Мәхмүт Галәү. Мөхаҗирләр. Укый Илнур Закиров. Мең 897 елның башы иде. Халык шау килде. Бөтен халыкны көчләп чукындырасылар имеш. Чукындыру өчен бөтен мөселман халкының санын аласылар имеш. Шул турыда приказ килгән икән ди. Баштарак колактан колакка гына сөйләнеп, озын колак хәбәре генә булып йөргән бу сүзләр төрле көчләүләр, җәбер золымнар белән коты алынган татар крестьянын яшерен куркытып, астыртын шумландырса да, бара-бара дөрескә чыкты. Колак ишеткән нәрсә күз алдына килә диләр бит. Менә бу хәбәрнең чынлыгы да земский начальник, становой, старшина, писарь һәм старосталар аркылы бөтен күләме белән халык алдына килеп басты. Бөтен авылларның старосталары Волость төбәгенә җыйналып, аларга тупас казна теле белән: 27 гыйнварда бөтен халыкның саны алына. Халык шуңа әзерләнсен. Авылга сан алучы язучылар барганда яхшы каршы алынып, кирәкле мәгълүмат дөрес бирелсен. Каршылык күрсәтүчеләр яки туры җавап бирмәүчеләр каты җәзага дучар ителәчәкләр, дип игълан ителде. Старосталар, куштаннар өчендә бу боерык көтелмәгән бер нәрсә иде. Башта алар да куркындылар. Дәрья төсле ташый башлаган дулкынга алар да иярә яздылар. Телләрдә яшерен рәвештә генә сөйләнеп, дөрескә чыккан бу шомлы хәбәрне халыкка ничек итеп белдерергә дә, ничек итеп бу куркыныч эшкә өндәргә җай таба алмыйча аптыраштылар. Боерыкны үтәмичә мөмкин түгел. Аны ничек кенә итеп булса да җиренә җиткезү кирәк иде. Волостька барып кайткан көннең иртәгесен Фәйзулла староста җыен җинар дип көтелсә дә, ул ашыкмады. Куштаннар үзара киңәшләшкәләделәр. Ләкин колактан колакка күчеп йөргән уйдырма хәбәрдән котырынып, күзен кан баскан халыкны тынычландырырлык һәм бу кара хәбәрнең тойгысын йомшартырлык бер юл, бер чарада таба алмадылар. Ул арада киң халык катлавының шомланып шаулашуы артканнан арта барды. Теге шомлы хәбәрне инде ачыктан-ачык сөйләүдән дә тартынмас булдылар. Каравыл өендә, мәчет алдында, чат башларында һәр кемнең телендә шул бер генә мәсьәлә иде. Көчләп чукындырасылар икән. Чукындырыр өчен халык санын аласылар икән. Җыен җыйналып, Волостьта сөйләнгән сүзләр белән халык һаман да таныштырылмагач, шомлану, курку тагын да көчәйде. Хатын-кыз Әсмә остабикә белән Җиһан абыстайга бер табак он яки бер ипи алып барып теләк теләтте. Садака биреп, Алладан ярдәм, изгеләрдән мәдәт соралды. Һәр кем елады, белгән дугаларын укып, Аллага сыенды, ялварды. Ләкин аңар карап ниндидер бер бәла сизенгән күңелләрнең шомлануы кимемәде. Бәлки минутлап, сәгатьләп арта торды. Мондый вакытларда кичкенә генә вакыйгадан зур мәгънәләр чыгарып куркучан, тәшвишле халык бер-берсен шомландырды. Берсеннән икенчесе курку тойгысы алып, берсен-берсе тәшвишләндерде. Без капчыкта ятмый диләр. Хәзер дә шулай булды. Фәйзулла староста хәбәрнең дөресен халыкка җиткерергә курыкса да, Волостьта сөйләнгән сүзләр кайдандыр ничектер таралып өлгерделәр. Куштаннар да урыс түрәләренә сатылган имеш. Фәлән көнне авылга солдатлар белән поплар киләсе ди. Үзләре белән кыңгыраулар, тәреләр алып килеп, мәчетне чиркәү итәселәр икән. Фәйзулла староста моны юри халыктан яшерә икән, төсле. Кем авызыннандыр чыккан өстәмә бер хәбәр дә бөтен авылга җәелде. Күп вакыт үтмәде, һич кемнең димләвеннән башка үзлегеннән җыйналган халык төркеме Фәйзулла куштан өенә барып, ни эшләргә белмичә аптырап торган карт куштанны җилтерәтә башлады. Ник җыен җыйнамыйсың? Хәбәрнең дөресен ник мирдән яшерәсең? Сатылуың дөрестер шул, дип төрле яктан кулларын йомарлап кычкырдылар. Фәйзулла староста халыкны бераз тынычландырырга тырышып карады. Ләкин инде эш
андый вак сүзләр белән генә җайлану дәрәҗәсеннән узганлыктан, волоста әйтелгән сүзләрне ачыктан-ачык сөйләп биреп, ташкынга юл ачу һәм халыкны үз иркенә куюдан башка чара калмаган иде. Сөйлим, җәмәгать, барысын да сөйлим, диде карт куштан. Каравыл өенә җыйналыгыз, мин дә хәзер барам. Халык диңгезе каравыл өенә таба ябырылды. Бу юлы Десятский, Соцкийларга да өй сайын туктап, тәрәзә ишек кагып, көчләп, кыстап чакырырга туры килмәде, һәркем үз ирке, үз теләге буенча шунда агылды. Каткан сөякләрен угалап мич башында сыкранып ятучы картлар, кара мунчаларга җыйналып, уен-көлке һәм юк-бар әңгәмә белән көн уздыручы яшьләр, мал-туар карап чуалучы ир урталары барысы да каравыл өенә барып, кара хәбәрнең дөресен белергә ашыктылар. Башка вакытларда җәмәгать эшләре белән кызыксынмаучан чабатачы һәм чыптачылар да эшләрен бүлеп, яланаякка тишек пима элеп, һәр ягыннан җил өреп торган иске чикмәннәренә уранып шунда йөгерделәр. Ындыр артларындагы калын көрт үстендә чаңгы шуып, әвен базлары һәм салам өемнәре тирәсенә тузак корып, куян аулаучы үсмерләр, хәтта таң атмас борын ук букчасын күтәреп, бер кисәк утын агачын култыкка кыстырып, сабакка йөгерүче малайларга хәтле калмады. Барысы да шунда каравыл өе тирәсендә этенәләр, тыкшыналар. Карындык тәрәзә аркылы гына булса да җыенда сөйләнгән сүзләрне ишетергә һәм хәбәрнең дөресен белергә тырышалар иде. Менә сары калайын муенына кигән Фәйзулла староста аякка басты һәм азрак калтыранган тавыш белән: «Картлар», – диде. Телдә сөйләнгән сүзләрнең күбесе дөрес булырга охшый. Бөтен халыкның санын алу турысында патшадан боерык булган икән. Озакламыйча безнең авылга да язучы түрәләр киләсе, безнең мөселман халкын гына түгел, урысын, чирмешен, мимешен барысын да язасылар ди. «Ялган!» – дип кычкырды берәү. «Күз буяу гына, урысны ни өчен язсыннар? Ул барыбер урыс ичинде. Аны чукындырасы бармыни?» Халык гөш килеп шаулый башлады. Һәркем үзенчә берәр сүз әйтеп кычкыруны кирәк тапты. Шул сәбәптән җыен бу юлы үзенең гадәттәге күренешен тәмам югалтты. Кара һәм караңгы каравыл өе әллә нинди котырган бүреләр кайнашкан коточкыч бер котсыз чокыр төсенә керде. Гадәттә, тыныч һәм сабыррак булып, җыеннарда сүзгә катнашмаучан кешеләр дә үз ишләре белән сөйләшеп зарланышырга тотындылар. Булары: «Бу патшага ни җитми икән? Иманасын түлибез, солдат бирәбез, мәчеттә дуга кылабыз, тагын ни җитми икән моңар? Бу йөзе кара патша безнең түбәтәгә каныгып ни кызык таба икән? Шушы дөнья тулы урыс азлык итә микәнни бу патшага?» дигән төсле сүзләргә бер-берсеннән җавап сорыйлар иде. Бүгенге җыенда күбрәк урта катлау халык белән ярлылар сөйләде. Куштаннар, байлар гадәттәгедән тынрак утыралар иде. Халык бераз тынган төсле булгач, Фәйзулла староста тагын сүзгә кереште. «Картлар», – диде ул, – «булай керәле-чыгалы җикерүнедән бер мәгънә дә чыкмый. Язучы түрәләр бүген таңда безгә дә киләселәр. Ирек куеп кушканнарына күнәбезме? Әллә башка берәр чара табып буламы? Менә шул турыда киңәшик әле. Минемчә, килсеннәр, буып бәкегә тутырабыз. Бик күп чыдадык инде, җитәр!» Тагын тавыш күтәрелде. Күзен кан баскан халык авызыннан тагын әллә нинди куркыныч сүзләр яңгырады. Арттан кемдер: «Монда мулла мәзин күренми!» – дип кычкырды. «Динне без генә кайгыртасы түгел, чакыртырга кирәк үзләрен!» Бу сүзгә башкалар да куәт биреште. Халык мулланы чакыртыйк, мәзин килсен дип шаулаша башлагач, староста бер Десятскийга ияк какты. Тегесе мунчала бау белән муенына аскан калайын селкеп йөгерде һәм Шәмси мулла белән Сабирҗан мәзинне җилтерәтеп китереп тә җиткерде. Алар үзләренә бирелгән юлдан халыкны йырып узып уртага бастылар. Күзләр кама әйләнәле,
төлке эшле һәйбәт яшел тун кигән Шәмси муллага төбәлгән иде. «Җәмәгать», – диде мулла, – «китап патша кушкан эштән баш тартмаска өнди. Өлел әмергә буйсыну фарыз». Ул тагын нәрсәләрдер әйтмәкче булган иде дә бүленде. Ачуыннан әллә нинди куркыныч кыяфәткә кергән берәү: «Кирәкми безгә фарыз-марызларың, башыңа капла!» – дип кычкырды. Тагын шау-шу күтәрелә башлаган иде дә, Шәмси мулла тавышын көчәйтә төшеп: «Патша үз теләген эшләмичә калмас, җәмәгать!» – диде. «Мин үзебезгә авырлык килмәгәе дип куркам. Мулла булган белән дә бу турыда безнең кулдан бер эш тә килми. Без инде ил белән, халык белән бергә. Ни күрсәк тә бергә күрәбез. Халык баш тарта икән, бер без генә читтә торып кала алмабыз», – дип койрыкны икенче якка борды. Сабирҗан мәзин белән староста да шундыйрак сүзләр белән өстәмә ясадылар. Башка байкуштаннар да шул мәгънәдәрәк сүзләр әйтеп уздылар. Ләкин ул сүзләр халыкка тәэсир итә алмады. Күпчелек үз сүзеннән нык тора иде. «Ассын, киссен, суйсын, без үз динебездән кайтмыйбыз, ата-баба динен ташламыйбыз. Шукынып күрәләтә урыс булганчы, ата-баба юлында жан бирәбез», – дигән төсле сүзләр белән авыздан төкерекләр чәчеп байтак шаулашканнан соң, төпле бер фикергә килә алмыйча, котырган һәм ярсыган килеш таралыштылар. Бу ярсу, бу чуалу 100 еллар буенча төрле җәбер-золым, газап һәм мәсхәрәлекләр күреп алҗыган, сугылган, таланган, тапталган, изелгән мужикның, крестьянның нәүбәттәге баш күтәрүе. Сан алу мәсьәләсе һәм ата-баба дине өчен куркыныч туу дигән сүз исә сылтау гына. Коры салам өчен бер шырпы шикелле корал гына иде. Сан алу мәсьәләсе туктатыла калса да, тулып ярылган газап чүлмәген яңадан бөтен хәленә кайтару мөмкин булмаячак. Гасырлар буенча җыйналып килеп тә, шушы сылтау белән генә дин буявына буялып, бөтен дөньяны көйдерерлек булып тышка чыккан үч алу тойгыларын җиңү һичкемнең кулыннан килмәячәк иде. Шушы җыен булган көннән соң берсеннән-берсе куркыныч, берсеннән-берсе уйдырма хәбәрләр тагын да күбәйде, үрчеп таралды. Базарга баручылар да буш кайтмады, узучы юлаучылар да үзләреннән берәр нәрсә сөйләп узуны изге бурыч санады. Әнә, фәлән авылның мәчетен чиркәү, мулласын поп иткәннәр, имеш. Һәммә кешенең муйнына берәр тавык тәпие көчләп такканнар, имеш. Фәлән авылда өй сайын кереп карап йөргәннәр, имеш тә, урындык, өстәл, сәгать шикелле әйберләр табылган йортларны «Сез барыбер урыс булып беткәнсез инде» дип, урыска санап язып киткәннәр, имеш. Фәлән ишан кыямәт кубасын сөйләгән. Фәлән авыл мулласына килгән гәҗиттә Каф тауы артыннан Яҗүҗ-Мәҗүҗ чыкканлыгы язылган. Дәҗҗал чыгып, Мәһди иңүдән хәбәр бирелгән. Фәләнчә көндә, фәләнчә сәгатьтә кояш тотыласы, имеш, ди. Буларны фәлән авыл мулласы җомгада сөйләгән. Китапта шулай әйтелгән, гәҗиттә шулай язылган дип әйтә икән, ди. Ул гәҗит дигән нәрсәне ахыр заман якынлагач, шайтан үз койрыгы белән язып таратыр икән, ди. Аны укыган кеше кәфир булыр һәм теге дөньяда дуңгыз сүрәтендә кубарылыр, ди. Шулай булса да, анда язылган сүзләр дөрес була, имеш, ди. Фәлән авыл мулласының кызларында иң башлары кабартып тегелгән вак итәкле күлмәкләр тапканнар да, ди. Сез инде барыбер кәфир булгансыз дип, алып китеп монастырьга япканнар, ди. Юкла, аларны монастырьга япмаганнар, әрһәригә кеше хатынлыкка биргәннәр, диш, дигән төсле акылга сыймаслык һәм күбесенчә берсе икенчесенә капма-каршы килә торган хәбәрләр искиткеч дәрәҗәдә тиз күбәйде. Кара халык һәммәсенә дә ышанды, барысыннан да шымланды. Котырынуы артты, ярсуы көчәйде. Бер яктан шымланып курыкса, икенче яктан әллә кемнәрдән әллә нәрсәләрнең үчен алып, рәхәтләнү теләге белән янып яши башлады.
Кайберәүләр үзләренең урындык, өстәл шикелле әйберләрен ватып мичкә яктылар, сәгать төсле нәрсәләр таш белән бәйләп бәкегә салынды. Моданы аңлый башлаган купшы көяз кызлар яңа гына теккән вак итәкле, кабарган иңсәле күлмәкләрен түшәк-ястык эченә тутырдылар. Ындырга илтеп салам яки тирес астына күмделәр. Бу эшләр үзенә күрә бер әзерлек дип исәпләнә һәм саклык йөзеннән бик яшереп эшләнә иде. Нинди булса да берәр күңелсезлек көткән ирләр дә бөтенләй үк тик ятмыйлар. Бәлки, урындык өстәл югалтудан башка төрлерәк әзерлектә күргәлиләр. Балта, пычак, чалгы кайрыйлар һәм аларга җайлырак сап яраштыралар иде. Һич булмаганда чукмар башлы имән күсәк әзерләп, тимер чәкәнне билгелерәк урынга урнаштырып куючылар яки сәнәк очлап тимер япле чәнечке өчен үткенләүчеләр дә юк түгел иде. Күңелле чаптарлар ат менеп авылдан авылга чабып тора. Үзара хәбәр алышып, эш һәм теләк берләштерү мәсьәләләре кайгыртыла иде. Фәйзулла староста да билгеле тик ятмады. Ул да халыкның уен Сапый старшинага аңлатты. Сапый старшина хәлне үзе дә белә иде. Шул сәбәптән ул старосталар китергән хәбәргә үз белгәннәрен өстәп, земский начальник белән становойга белдерде. Шулай булса да хәл-әхвәл һич үзгәрмәде. Бәлки билгеләнгән көндә сан алучы язучыларны каршы алып булышлык күрсәтергә генә кушылган иде. Менә билгеләнгән сан алучылар тиешле вакытында авылларга таралдылар. Башка авылларда бу кешеләрне кыйнап җибәрү, үтереп бәкегә салу кебек хәлләр күп булса да, Мәүлә Кылы авылына килүчеләрнең берсе, солдатта чагында азрак язу-сызу өйрәнеп кайткач, Волос конторында писарь ярдәмчесе булып эшләүче бер татар, ягъни таныш һәм билгеле үз кеше булганлыктан аңар бер юлы каты бәрелмәделәр. Үзең күз күргән кеше, яхшы ата баласы, болай балтага сап булып йөрүдән азрак оялар идең. Безнең нәрсәдән курыкканны үзең дә яхшы беләсең. Яхшы чакта үкчән күтәр агайны. Моннан болай безгә мондый эш белән киләсе булма. Үз кеше дип тормабыз, дип кайтарып җибәрделәр. Гыйбат писар азрак үгетләргә чамалап караган иде дә, җавап тагын да корырак булды. Ул һичбер нәрсәгә илтифат итмичә, сан алу карточкаларын чыгарып, беренче туры килгән кеше хакында мәгълүмат яза башлаган иде дә, баш очында чукмарлы күсәкләр, йомарланган йодрыклар уйный башлаганны күргәч шүрләде. Кәгазьләрен җыйнап папкасына сала-сала, «Алай булгач, картлар, яхшылык белән күнмәскә уйлыйсыз», диде. «Юк, яхшылык белән дә, яманлык белән дә безне чукындыра алмаслар. Үзегезгә авырлык килер бит, картлар. Бар әйдә, акыл сатма. Син белгәнне без үзебез дә беләбез. Ни күрсәк тә күрәбез, үз сүзебездә торабыз. Уты суы бер юлы булыр». «Ай-һай, картлар, үзегез беләсездер инде белүендә». Артык сүз көрәштереп маташуның соңы хәерле булмаячак иде. Гыйбат писар шуны аңлагач та кире шылды. Һичбер нәрсә эшли алмыйча кире кайтып, Волоска җыйналган сан алучылар арасында кыйналмый, сугылмый исән-сау кайтучы шушы гыйбатлар гына булды. Берничә көн узгач, становой һәр авылның мулласы белән старостасын үзенә җыйнатты. Шәмси мулла белән Фәйзулла куштан да гадәттәгечә становойга бүләк итеп бер кисмәк бал, берничә каз үрдәк салып бардылар. Становой бүген үтә ачулы күренә. Чәчләре тузгыган, мыеклары тырпайган, күзен кан баскан, үзе кабарынган иде. Һәр авылдан килгән күчтәнәчләр дә бу юлы аның ачулы чырайын ачып җибәрә алмады. Ул муллалар, старосталар керүгә, җикеренә һәм аяк тибеп кычкыра башлады. «Нигә халкыгызны кулда нык тотмыйсыз? Ник аларны бунтавайт иттерәсез? Патша хәзрәтләренең боерыгын әллә үзегезнең теләсә ни эшләтергә ярый торган Мөхәммәд законы дип беләсезме?» Култык асларына кыстырылган төрле кыяфәтле, төрле төсле бүрекләр калтыранды, әллә ничә төрле чуар түбәтәләр белән капланган такыр башлар алга салынды. «Я, ник дәшмисез? Әллә телегез чередеме?» «Без, ваше благородие», – диде бер карт староста. «Чапчим гөнаһсыз, билләһи нипачум». «Как нипачум? Көпә-көндез карап торып патша кешеләрен, хөкүмәт йомышы белән баручыларны кыйнатып үтерттегез дә,
сез ни причем буласы имеш? Ул шулай җикеренде, кычкырды, аяк тибеп, өстәл тигечләп мулла һәм старостларны төрлечә мыскыллап, әшәке сүзләр белән сүкте дә: «Берәр көннән мин үзем авылларыгызга барам. Шуңарчы бунтовщиклар тотылып, волоска озатылган булсын. Саналучыларга кирәкле мәгълүмат бирелеп бетсен, югыйсә һәммәгезне дә суктырып, Себергә озатырмын», – диде. «Теләсәң нишләт, ваше благородие», – диде әлеге карт староста. «Ирек синдә. Илләмәгәр без ул халыкны бер эштә эшләтә алмыйбыз. Менә үзең барсаң, күрерсең. Ниткән эшләтмәгән ул, мин аларның тиреләрен энә белән тунатырмын». «Халыкның күзенә ак-кара күренми, ваше благородие. Бетләре кытыра, майларына чыдаша алмыйлар. Сез үзегез аларны бозып бетерәсез. Карагыз аны. Мин әйткәнчә эшләнгән булсын». «Ышандырып булмый, ваше благородие. Боерык үтәлмәсә, үзегез җавап бирерсез». Билгеле муллалар да, старосталар да өйләренә кайтып пустылар. Һич кемне тотып, бәйләп, волоска озатырга омтылучы булмады. Сан алучылар да кабат килмәде. Халыкның нинди ялкын белән янып, нинди дәрт белән ашкынганын становой белмәсә дә, мәсьәләнең бу ягы старшина, старостага һәм муллаларга бик билгеле. Үзен бәйләтеп волоска озатырга риза булучы кешенең хәзерге татар авылларында табылмаячагы аларга көн шикелле ачык иде. Тагын бер-ике көн узгач, кыңгыраулар тагып парад җигелгән һәйбәт чананың эченә чумып утырган становой, атларын иярләп кенә менгән берничә стражникны ияртеп, Фәйзулла староста өенә килеп туктады. Бу эш ярсыган халыкны үчекләү, юри мыскыллау шикелле тоелды. Ачулар тагын кабарынды. Яралы күңелләрдәге үч алу дәрте тагын да ныграк кайнап ташый башлады. Становой җыен җыйнатырга кушты. Муеннарына мунчала баулы калайларын кигән Соцкий һәм Десятскийлар тагын өй саен туктап, тәрәзә ишек кагып: «Җыенга! Җыенга!» – дип кычкырып уздылар. Халык бу юлы да кыстатып, ялындырып тормады. Чакырылганы, чакырылмаганы, олысы, кечесе, яше, карты һәммәсе дә каравыл өенә таба юнәлде. Һава салкын һәм тын, көнбатыш яктан ала-кола кар болыты күтәрелеп килә. Ниндидер каты буран һәм өермә алдындагы тынлыкны аңдырып тора иде. Менә становой да стражникларын ияртеп, Фәйзулла старостаны янына алып, каравыл өенә килде. Җыелган халыкның күплегенә һәм аларның тышкы кыяфәтләренә карап күп нәрсә аңларга мөмкин булса да, становой аны аңлау дәрәҗәсендә түгел иде. Ул мужикны бөтенләй белми, аңламый. Аларны түрәләргә бүләк күчтәнәч ташучы, бер-берсе өстеннән чагучы, ни кушылса шуны үтәргә әзер торучы һәм түрәләр теләгән вакытта аркасын ачып ятучы дип кенә белә иде. Шуңа күрә ул бу юлы да һич нәрсәдән курыкмады, шикләнмәде, шөбһәләнмәде. Үзен ашардай булып торган халык арасына Фәйзулла куштан белән бергә йөреп керде дә, әллә нинди ачулы һәм мәсхәрәле тавыш белән тешләрен кысып: «Бунтовщиклар! Я!» – диде. Эндәшүче булмагач ул тагын җикеренеп: «Ник патша боерыгына каршы киләсез? Ник бунт чыгарасыз? Майыгызга чыдаша алмыйсызмыни?» – диде. Бу сүзгә дә җавап бирүче булмады. Становой тагын аяк тибеп кычкырды: «Кайда? Кайсыгыз ул? Күрсәтегез миңа башлыкларыгызны!» Читләре кайракланып беткән кырпусыз бүреген басып киеп, кыска кайры тун өстеннән кызыл пута бәйләгән, тула оек өстеннән чабата кигән тәбәнәк бер кеше: «Ах, син корчаңгы елан! Әле һаман да иске әкиятне сөйләмәкче буласың икән!» – дип кычкырды да, «Карагыз, егетләр, тегеләрен!» – дип, ишек төбендәге стражникларга ишарәләде. Үзе бияләй эченә тыгылган 5 кадаклы герен югары күтәреп, становойга омтылды. Бу кеше Чатан Сәләхи кияве Чая Мәфтуха ире Бүкән Фәхри иде. Нәрсә булганын искәреп җитә алмыйча бераз аптыраган становой укалы пагуннарын ялтыратып бер селкенде. Тагындан ныграк әтәчләнү уе белән булса да, күгәргән кылычын кыныннан суырып чыгарганда гына аны арт яктан кемдер кочаклап алды
һәм тагын кемдер становойнан ике кулында аулап тотып алды да бөтереп артка кайырды. Бусы Миңлебай картның улы Тол Таҗи иде. Ул арада кылыч шыңрап идәнгә төште. Становойның картузы баштан очты. 5 кадаклы салмак гер чырк итеп ялтыр түбәгә кунаклап алды. Ишеккә якын торган 3 стражник бераз каушаңкырап, ясалганнан бирле кайрак йөзе күрмәгән үтмәс кылычларын чыгарып маташканда, аларны да төрле куллар кочаклап алып, каты-каты әйберләр белән төйгешли башладылар. Бик кыска вакытлы буталыш, чуалыш һәм әүмәлеш ябырылып кеше кыйнауга әверелде. Башларына төшкән чукмарлар гер, ташлардан тәмам хәлләре беткән кешеләрне типкәләп, өстерәп, дүртәвен бер урынга, каравыл өенең җир идәне уртасына өйделәр дә, кабарган ачулары басылганчы, гасырлар буенча йөрәкләрдә агу булып җыйналып килгән һәм күңелләргә төен булып уялаган усал үчләр кайтканчы кыйнадылар, изделәр. Һәр кем хәле-хәленчә уртак дошманнан уртак үчне алырга ашыкты. Үз бурычын үтәп чыккан кешеләр урынына яңа кешеләр керде. Алар да тик кенә карап тормадылар. Канга батып кара кигән дошманнарның үлгәнлекләре билгеле булганнан соң да кыйнау һаман дәвам итте. Электән әзерләп куелган корал-яракның да кайсы берләре кулланылды. Кайралган балта, үткен чалгы, очлы чәнечкеләрне файдаланучылар да булды. Шулай итеп, аз гына вакыт эчендә становой һәм стражникларның гәүдәләре изелеп, янчелеп, туракланып, әллә нәрсәләр катнаш шакшы буламык өеменә әйләндерелде. Авылның байлары, куштаннары әллә кайчан каравыл өеннән чыгып сызганнар иде инде. Безнең өлешкә шушы җитәр, егетләр. Инде өйләренә озатсак та ярар бит, дип кычкырдылар. Каршы әйтүче табылмады. Башкача булырга мөмкин дә түгел иде. Староста өй алдында торган атлар хәзернең эчендә каравыл өенә китерелде. Туракланып беткән гәүдәләрне көрәп, иске чыпталарга салдылар да, матур тирән чанага урнаштырып, өстән становойның бүре эчле юрганы белән томаладылар. Куркудан төсләре агарган кучер урыс стражникларының иярле атларын тезеп артка такты. Үз урынына, ат башына урнашып, кузгалырга торганда гына аңар кемдер: «Кайтып әйт, моннан болай безгә бу йомыш белән килеп йөрүче булмасын», диде. Кучер башын селеккән төсле итте һәм, дилбегәләрен кагып, озын чыбыркы белән алдагы атка берне тартты. Чана артына тагылган иярле атларга да арт яктан берәрне тамыздылар. Атлар кузгалды. Яшел дугага тагылган пар кыңгырау чылтырап яңгырады. 4 үлек гәүдә салынган матурчана һәм кыр казлары төсле тезелгән 5 ат җай гына атлап авылдан чыгып барганда, җир идәнле, караңгы һәм сасы каравыл өенең бер почмагындагы кечкенә сәкедә яшәүче каравылчы хатыны: «Гомерем буена мөселман шакшысы әрчүләрем җитмәгән күрәсең. Урыс шакшысы әрчисләрем дә бар икән, Ходаем», дип сөйләнә-сөйләнә, канлы идәнгә көл сибеп кечкенә каен себерке белән себерә иде. Хәбәр яшен тизлеге белән бөтен тирә-якка таралды. Становойны кыйнап үтерү савабы үзенә насыйп булмауга үкенүчеләр дә булды. Шулай да һәр кемнең азрак үче кайткан, ярсуы бераз басылган төсле тоела иде. Становой үтерелгәч, сан алу мәсьәләсе дә үз-үзеннән юкка чыккан һәм ата-баба дине өчен туган куркыныч та бераз кимегән төсле булды. Бу эшнең соңы ни буласын? Түрә үтереп алган савапның җәзасы да шактый зур һәм газаплы буласын сизенсәләр дә, әлегә үч алынган халык җиңеп калган. Шуңа күрә дә ул шактый зур куаныч, юаныч булган иде. Шушы вакыйгадан соң Сапый старшина белән писар урыс әллә кая качтылар, күздән югалдылар. Земский начальник та бөтен бала-чагасын төяп калага сызды. Стражник һәм урядниклар да кайсы кая таралышып беттеләр. Авыл араларына чыгып, кире беткән аңгыра халыкка бераз җикеренеп кайтуны ниятләп торган исправник та әлеге хәбәрне ишетеп артын кысты. Үтерелгән становой урынына да яңа кеше килмәде. Шәһәр түрәләре бунт бастыру өчен төрле чаралар күреп әзерләнеп ятканда, бөтен өлкә хөкүмәтсез, властьсез, бөтенләй законнан тыш бер хәлдә яши иде. Базарга барган кешеләр өр-яңа бер хәбәр китерделәр.
Имеш, фәләнчә көндә бөтен тирә-яктагы авыллар Бояр утарын таларга баралар. Бу хәбәр дә шул көндә үк бөтен йортларга таралып өлгерде. Хәзергә бәйрәм безнең урамда әле, файдаланып калырга кирәк. Бояр малын талау гөнаһ түгел, ул безнең үзебезнеке, диештеләр. Билгеләнгән көндә күз күреме җирдәге авыллардан төпсез чаналарга төялгән яки балта, сәнәк күтәреп, салмак кына адымнар белән җәяүләгән халык һәр яктан Бояр утарына агылды. Сан алуга каршы баш күтәрүче татар авыллары гына булса да, Бояр утарын талауга килүчеләр бик чуар иде. Анда урыс, чирмеш, чуаш, ар һәм керәшеннәр дә күп булып, уртак дошманнан уртак малны алыр өчен барысы да килгән иде. Боярның матур биек йортлары алдындагы киң бушлыкка җыйналган халык ашыкмыйча гына һәркем үзе белгән яки ишеткән хәбәрен сөйләп гәпләшкәндә, эчке яктан бикле капканы ачтырып, управляющий килеп чыкты. Аның җилкәсенә асылган ике күбәкле һәм дары белән атыла торган ау мылтыгы авызы белән күккә карап тора. Аз гына күтәрелгән чакмалары астыннан йылтырап күренгән сары пистоннары аның һәр ихтималны күздә тотып әзерләнгән, төзәлгән икәнлеген белдерә. Управляющийга ияреп чыккан каравылчылар да бөтенләй үк буш түгелләр иде. Аларны күргәч халык гөрләп китте. Управляющийның бу кыяфәте бөтен халыкка таныш кыяфәт иде. Чөнки Бояр үзе утарда тормаганлыктан, аның бөтен эшен шушы кеше башкара. Бояр белән эш итә торган крестьяннарның бөтен йомышлары тик аның кулыннан һәм күзеннән үткәнлектән, файдаланырга җир алганда булсын, көтәчәккә яки җәйге эш хисабына азык-төлек сораганда булсын, һәр вакыт управляющий алдына барырга туры килә һәм бөтен эш аның мәрхәмәтенә терәлә иде. Чабынлыкка берәр чирле бозау керсә дә, игенлеккә каз үрдәк очып төшсә, яки урманнан чыбыркы сабы һәм берәр казыклык кисеп тотылырга туры килгәндә дә, крестьяннар аны күбесенчә шушы кыяфәттә, җилкәсенә мылтык аскан хәлдә очраталар иде. Шул сәбәпле бүген дә аны шул кыяфәттә күрү җыйналган халыкның күңелендә әллә кайчангы һәм әллә нинди яраларны кузгатты. Төзәлмәс җәрәхәтләрне ниндидер көч үзенең үткен тырнаклары белән тырнап җаннарын әрнетте. Тамырлардан тагын әллә нинди кызу каннар йөгереште. Күзләр утсыз ялкыннар белән ялтырап уйнаклый башладылар. Баштарак бик тыныч төсле күренгән халык диңгезе, управляющий һәм каравылчыларга таба йылышып, аларны сарып алды. «Нихәл, картлар, ни йомыш?» – диде управляющий. «Без үз йомышыбызны беләбез. Менә синең бездә ни йомышың бар?» – дип сорады бер таза урыс. «Мин сезнең белән азрак сөйләшим дип чыккан идем. Мылтыксыз чыгарга ярамадымыни? Безне һаман да мылтык белән куркытмакчы идеңмени?» Управляющий акмак итеп җавап бирергә өлгермәде, кемдер көчле тавыш белән: «Тотып бәйләгез үзен, егетләр! Каныбызга бик күп тоз салган иде!» – дип кычкырды. Ыргак төсле элгеч бармаклы көчле куллар управляющийның якасыннан, кулларыннан һәм озын чәченнән бөтереп тотып алды. «Кибәргә элү мәслихәт булыр!» – дип әйтә салды тагын берәү. Каршы әйтүче булмады. Бу сүздә шундагы бөтен халыкның уртак теләге кебек тоела иде. Кемдер зур капканы ике якка ачып җибәрде, әллә кайдан тигез ишелгән һәйбәт сүз бау табылды. Бауның бер очын элмәкләп, икенче өчен капка түбәсе аркылы эчкә ыргыттылар. Управляющийны кулда күтәреп китерделәр дә, элмәкле бауны муенына кигезеп, буй җиткән хәтле югары күтәреп тордылар. Ул корбанлык кәҗә төсле акыра, җан ачысы белән тыпырчына, тибенә, тартыла, ләкин ычкына алмый иде. Бауның эчке якка ыргытылган очын бер кеше капка бастырыгына тыгыла торган тимер атламага тарттырып бәйләгәч, «Эшең бетте, Зөбәйдә, җибәрегез!» – дип кычкырды. Управляющийны югары күтәреп торучылар шаркылдап көлделәр дә, кулларын ычкындырып читкә тайпылдылар. Управляющий гырылдый башлады. Бик аз гына тыпырчынды. Калтыранган кулларын бугазына таба китергән төсле итеп тагын төшерде.
Аякларын селеккән төсле итеп кузгаткалагач, кәкрәеп, тартышып, бөгәрләнеп бераз азаплангач, буыннарын бушатып, аяк-кулын сузды. Башы бер якка кыйшаеп, йөзе күгәрә башлады. Күзләре акаеп, авызыннан теле салынды. Халык, гүя әллә кемнәрдән үзенең тагын әллә нинди үчләрен алгандай, үзендә ниндидер бер сәер рәхәтлек тойгысы сизенде. Шул арада берәү: «Әйдәгез!» дип кычкыргач, управляющийның мылтыгын кыйшайган башына элеп куйдылар да, ябырылып йортка, амбарга һәм сарайларга таба юнәлделәр. Управляющийга ияреп чыккан кораллы каравылчылар да инде халык белән бергә иде. Бикле йозаклы ишекләре ватылып, Бояр Алпавытның йорт, амбар һәм сарайлары әршелде. Йортта табылган нәрсә-кара барысы да чаналарга төялде. Аяклы мал муенчакланып чана артларына тагылды. Шуннан соң зур йорт белән ашлык амбарларына, сугылмаган кибәннәргә ут төртелде. Халык йөкле чаналар һәм чана артларына тагылган малларга ияреп, акрынлап таралганда, Алпавыт йортының хезмәтче һәм каравылчылар урнашкан өлешеннән башкасына ут тоташып яна. Ике якка ачылып киткән зур капка астындагы бушлыкта асылынып, искән җылы җилдә әкрен генә селкенеп торган управляющий, гүя тел-тел булып һавага сузылган ялкынга карап кызына, гүя таралган халыкның артыннан мылтык төзе иде. Утар талап кайтуның икенче көнендә Мулла мәзин киңәше буенча Фәйзулла старосты тагын җыен җыйнады. Бу юлы да халык ялындырмыйча, икеләндермичә килде. Мулла мәзин белән бай куштаннар да калмаган. Әкрәм карый да шунда иде. «Инде ни булса да булды», – диде староста. «Узган эшкә үкенеп файда чыкмас. Бу эшләр өчен башыбыздан сыйпамаслар. Баш коткару җаен кайгыртасы иде бит. Ни әйтәсез, картлар?» Җавап бирүче булмады. Умартачы Гыймады карт кына: «Иелгән башны кылыч кисмәс дигәннәр», – дип нәрсәдер әйтә башлаган иде дә, берничә кеше бер юлы: «Әйе, кисмәс, кисмәгән иде ди моңарчы», – дип кычкырып җибәрде, һәм каравылчы өе тагын гөрли башлады. «Тавышланмагыз әле, җәмәгать», – диде Шәмси мулла. «Бикәр тавышланудан ни мәгънә чыга? Менә озакламыйча обжор командасы килер. Һәммәбезне яткызып сугарлар. Кайсы берәүләр Себергә дә китмичә кала алмас әле. Менә шулардан ничек котылабыз?» «Булсын, ни күрсәк тә бөтен ил белән күрәбез. Үлсәк тә үкенмибез. Азрак үч алдык ичмасам». «Аласы үчләребез һаман да беткәне юк әле». «Шулайын шулай да. Ярыйла эшләр китсә уңайга», – диде Сабирҗан мәзин. Шәмси мулла тагын үз сүзен дәвам итте. «Үч алу дип әйтүе генә асат. Берәүнең дә тик торганда Себер китәсе килми. Урыс түрәләреннән үч алып та бетерә алмассың. Аларның берсен үтерсәң, аның урынына унавысы туа. Аннан соң үчле кеше бар, үчсез кеше күп. Менә минем һич кемнән аласы үчем юк. Мәзиннеке, Гыймади агайныкы да шулай уктыр. Без ни өчен җәзаланырга ди инде?» «Сезнеке булмаса безнеке бар. Андыр тулы иске кибәннәребез утырса, без дә үчләнмәс идек». Мулла башын чайкады да: «Хәер, җәмәгать, үзегез беләсез. Мин үз белгәнемне әйттем», – дип туктады. Арадан берәү: «Әллә патшага прошение биреп карыйк микән?» – диде. Мондый вакытта очраган әйткән бер фикергә ни туры килсә, шуны эшләргә әзер торган халык бу сүзгә теш тырнагы белән ябыша куйды. «Бирәбез, бирергә кирәк. Патшага прошение бирик. Ул үзе безнең хәлләрне белми дә торгандыр әле. Түрәләрнең безгә күрсәткән җәберләрен барысын да языйк. Сапый старшинаны да шунда кыстырырга кирәк булыр». Шундый сүзләр белән байтак шаулашып, шушы фикерне төрле яктан үлчәп караган төсле иткәч, чын-чынлап патшага прошение бирергә булдылар. Бер десятский барып, Шәмси мулланың Бохарадан алып кайткан каләмданын китерде. Нәфис һәм пөхтә итеп, чуар бизәкләр төшереп,
картоннан ясалган шәрык каләмданының эчендә әллә нихәтле эреле-ваклы камыш каләм тулып ята. Бер башына урнаштырылган кечкенә кара савытының карасы кипкән, кара җыйнап тота торган кечкенә чүпрәге шалтырап йөри иде. Мулла азрак су сорады. Каравылчы картның зур агач комганын китерделәр. Мулла комган борыныннан кара савыт эченә берничә тамчы су тамызды да, бер камыш каләмнең сап ягы белән чүпрәкне изеп, янчып йомшартты һәм карасын тигезләде. Шуннан соң камыш каләмнәрнең берничәсен кара савытка батырып сынап карагач, күзләрен тынрак утырган халыкка төбәп: «Язабыз, алай булгач җәмәгать», – диде. «Язабыз, мулла абзый, язабыз, Аллага тапшырып яз!» Каравыл өйенең өстәл сымак нәрсәсенә бер иске патнос китереп капладылар. Кайдандыр табып китерелгән кирле һәм таушалган кәгазьне шул патнос өстенә җәеп, прошение яза башларга торганда гына арадан берәү: «Карагыз әле, картлар, мулла абзый фәрештәсез каләм белән язмакчы була түгелме соң?» – дип куйды. «Ие, диде тагын бер карт. Мондый зур язуны андый жүнсез каләм белән язасы түгел иде. Ике яклап фәрештәләр тезелгән каурый каләм белән язу хәерлерәк булыр иде». Шәмси мулла ирексездән бераз елмайды. «Камыш каләм дә изге җирләрдән килгән мөбарәк каләм», – диде ул. «Теләмәсәгез язмыйм. Каурый китерегез, алай булса». Кемдер каравылчы хатынының мич башында яткан каз канатыннан бер каурый йолкып алып, уртага сузды. Берәү матчага кыстырылган чалгы пычакны алып бирде. Шәмси мулла шуннан каләм ясап алды да, тамак кырып, патнос өстенә җәелгән кәгазьгә шытырдатып, әллә нинди утлы-яшелле тавышлар чыгарып яза башлады. Тышта һава тын, салкын һәм кояшлы, бөтен дөньяны баскан ап-ак кар диңгезе якты кояшның салкын нурлары белән ялтырап җимелди, күзләрне чагылдырып талдыра иде. Халыкның бер өлеше тышта каравыл өйенең эргә нигезенә тезелгәннәр. Кояш нуры белән чагылган күзләрен кысынкырап үзара гәпләшәләр. Бер төркем каравыл лапасы астында җәй көнендә үк сусыз торып коргаксыган һәм коршаулары таралган мичкәләр, ватык тәгәрмәчле, сынык тәртәле арбалар, кыйшаеп җирдә яткан көпшәсез насос тирәсендә акрын гына уен-көлке сөйләшеп тәмәке тарта. Карт-коры өй эчендә булып прошение язарга булыша иде. Мәхмүд Галәү. Мөхаҗирләр. Олуг мәрхәмәт вә мәртәбәясе газаматлы падишаһы Әгъзам II Николай бине Александр хәзрәтләренә вә аның ханәданы галиләренә, Безки садык тәбәгәләрегез, Казан вилаяты, Казан нахиясе, Шәүкәле булысы, Мәүлә Кылы кариясе мөселманнарыннан. Олуг көчүк, ир һәм хатын, барчамыз сез мәрхәмәтле вә мәхәббәтле падишаһыбыз хәзрәтләреннән ялварып сорыйбыз. Безнең дин вә иманнарыбызга тәгаррүз ителмәсә икән. Ата-бабаларыбыз динендә тыныч яшәп, шәригате гарраи исламиядә, Сүннәте Мөхәммәд Мостафа үзәгендә тереклек итеп, сез Җәнәби Гали император хәзрәтләренә озын гомер теләп,
дугалар кыла-кыла, Дәрелфәнәдән Дәрелбакага күчәргә ирек куелса икән. Газиз балаларыбызны солдат хезмәтенә бирәбез. Газиз ватанны вә падишаһыбызның изге тәхетен эчке вә тышкы дошманнарыннан саклау юлында актык тамчы каныбызны коябыз. Һич кызганмастан җаныбызны бирәбез. Үзебезнең кан һәм дин кардәшләребезгә каршы барырга туры килсә дә, һич баш тартмыйбыз. Имана вә башка җәзияләребезне вакытында түлибез. Гайры әмер вә фәрманнарыгызны да үти киләбез вә бундан соңра да үтәячәкбез. Түрәләр, сез падишаһымызның фәрманнарын сез боерганча гаделлек белән үтәмиләр. Безгә хәдсез әза вә җәфалар чиктерәләр. Безне әл-гайязы билләһи тәнәссир итәргә көчлиләр. Динемездән дүндермәкче булалар. Бу эшләрнең сезнең фәрманы галиләрегез буенча булуына без ышанмыйбыз. Түрәләр, сезнең боерыкны хата аңлап яхут саташтырып, безне нахакка көчлиләрдер дип гөмән кылабыз. Әгәр дә хаталык түрәләрдә булмыйча, сез падишаһымыз хәзрәтләреннән шундый әмерләр садир булган булса, без аларның кайтарылып алынуын үтенеп, ялварып, аяк баскан туфракларыгызны үбеп сорыйбыз. Картлар кулларын йомарлап, булгап, төкерекләр чәчеп үз теләкләрен әйтеп тордылар. Шәмси мулла аларны килештереп, прошениягә терки барды. Шуннан соң кул кую башланды. Язу белгән берәр дистә кеше Әхмәдулла Гайнулла углы кулым куйдым, Сираҗетдин Котбетдин углы кулым куйдым дип тезеп чыкканнан соң, берничә табаклы кагаз буенча фәлән углы тамга салдым дип язылган сүзләр каршысына тырналган сәнәк, ыргак һәм урак төсле тамга билгеләре тезелеп китте. Иң ахырда Фәйзулла куштан «Мин сельский староста Фәйзулла Җамалетдин углы гуахлап кулым куйдым һәм таныклап кәҗүнни мөһер бастым» дип язды да, түгәрәк җиз пишәт каравылчы картның бакылы лампасына тотып корымландырылгач, прошениянең ахыргы битенә басты. Шуның белән патшага бирәсе прошениянең эше тәмам булды. Инде шушы эш артыннан йөрер өчен кеше генә сайлыйсы калган иде. «Кайда картлар? Кемнән үтенәбез? Кемне җибәрәбез?» – диде староста. Башка вакытта ил йомышы белән берәр җиргә барырга туры килгәндә, үзләре кыткылдап торучан куштаннар бу юлы ашыкмадылар. Һәммәсе дә тешләрен кысып тик утыралар иде. «Мулла абзыйдан үтеник, картлар!» Бу сүзне һәркем элеп алды. «Үтенәбез дә үтенәбез!» дип, төрле яктан гөрләп кычкырыштылар. Ләкин Шәмси мулла «Миннән булмый, җәмәгать, саулыгым юк» диде. Сабирҗан мәзингә дә әйтеп карадылар. Ул да үзенчә бер сәбәп тапкан булды. Куштаннарга да берәм-берәм тукталып үтенделәр. Ләкин мондый йомыш белән патшага прошение бирергә баруны өстенә йөкләргә теләүче табылмады. Шушы вакыйганың алдыңгы елында гына Каранавани вакытында сайланып, калага барган һәм бик шәпләп сыйланып кайткан яңа куштанга, ачлык елында байып калганнан соң гына авылның куштаны булып киткән Миңлебай вафасына да әйтеп уздылар. Гәрчә ул ил йомышы белән йөрүне бик ярата торган иде. Каранавани көнне Казан урамнарында яндырылган плашкаларны, шул вакыттагы кызыкларны, крепост эчендә урам буенча тезелеп киткән мичкәле аракыларны, шуннан теләсә кемнең теләсә нәрсә белән чумырып алып теләгән хәтле эчүен, исерек түрәләрнең әлеге мичкәләрдән картузлар тыгып чумырып алган аракы белән урамда очраган бер мужикны сыйланып йөрүләрен урыны чыккан сайын сөйләп, тыңлаучыларны шаккатыруы да аның иң яраткан нәрсәсе иде. Ул әле дә шундый гомергә онытылмаслык берәр истәлек калуына ышана. Шулай булса да ул истәлеккә Вафа куштан бу юлы кызыкмый иде. Шул сәбәптән хәзерге үтенечне ул да кабул итмәде. Кеше табалмыйча байтак азапланганнан соң берәү шаярын кырап: «Әнә, карый хәлфәдән үтеник булмаса. Ул ил хезмәтен үтәп өйрәнгән бит инде», дигән иде. Һәркем муафик кеше табылганны белгән шикелле, чынлап ук «Үтенәбез, үтенәбез!» дип кычкыра башлады. Башкаларның ни өчен бу йомыштан тартынуларын Әкрәм карый аңламый.
һәм үзендә халык үтенечен кабул иттермәслек сәбәп тә таба алмый иде. Алай да ул тиз генә күнеп куярга килештермичә: «Мине көчләмәгезлә, җәмәгать. Үзегез беләсез бит, мин тел белмим, ат туным да юк», – дип әйткән булды. Ләкин халык һаман да: «Үтенәбез!» – дип кычкыруында дәвам итте. Мулла мәзин һәм куштаннар карыйны бу эшкә күндерә алсалар, шатланачаклар гына иде. Шуңа күрә алар да карыйны көчләп кыстадылар. Аңа тын алырга да ирек бирелмәде. Ул ансыз да күнеп беткән иде инде. «Моңарчыда ил хезмәтеннән баш тартканым юк, җәмәгать. Әле дә халык теләгенә каршы килә алмыйм. Ярый, хәерле булсын инде алай булгач». Бу сүзне халык гөрләп, шатлык белән каршы алды. «Ай, бәрәкалла! Ходай теләгеңне бирсен!» Бу мәсьәләдә хәл ителде. Әкрәм карый исеменә вәкаләтнамә язылып, аңар да Фәйзулла староста кәҗүнни мөһер басты. Патшага прошение бирүнең төрле чыгымнары өчен җан башына 10 кадак арыш хисабы белән салым салынды. Шул исәпкә мәзин акчылата бурыч биреп торырга ризалык күрсәтте. Әкрәм карый иртәдән калмыйча калага китәчәк булды. Икенче бүлек. Кышкы салкын көннәрнең берсе иде. Талгын гына агылган ак болытлар арасыннан салкын күк йөзенең зәңгәр су кыйпылчыклары ялтырап китә дә, ак керфекләрен сирпеп йомылган сихри күзләр сыман яңадан тоташ пәрдә белән каплана. Офык читләре генә байып барган кояшның кызгылт нурларына манчылган. Сафаның ачлык елында 40 тайгына булган һәм ул бәләне ничек кирәк алай кичереп исән калган арык аты аякларын көчкә өстери. Аның аппак бәс сарган корсак асларыннан бу күтәрелә. Үрәчәле чанага кырын яткан Әкрәм карый белән Сафаның да каш керфекләренә бәс кунган. Сакал-мыекларыннан боз сөңгеләре салынып төшкән. Ил йөкләгән эшнең зурлыгы, мөһимлеге Әкрәм карый белән Сафаны юл буе җилкендереп, горурландырып килгән иде. Әммә хәзер кичке эңгер-меңгер төшә башлаган шәһәр урамына барып кергәч, алар икесе дә ничектер каушап калды. Гүя очраган һәрбер кеше аларга төртеп күрсәтәдер һәм «Менә шушылар инде теге җан кыючылар, фетнәчеләр» дип әйтәдер төсле тоела иде. Урамда аларга әледән-әле тәкәббер кыяфәтле ниндидер кешеләр утырган һәйбәт чаналар очрап тора. Бу чаналар юлдагы һәр җан иясен таптап изәрдәй булып, Сафалар яныннан выжылдап узып китәләр иде. Ә инде алар каршысына озын мыеклы, усал чырайлы юан бер городовой килеп чыгып, атны йөгәненнән тотып туктаткач, Сафа белән Әкрәм карыйның бөтенләй котлары алынды. «Әй син, сала мужиге! Үрәчәле чана белән бу урамнан йөрергә ярамаганны белмисеңме әллә? Әнә, тыкрыкка борыл!» дип кычкырды городовой. Сафа белән Әкрәм карый җиңел сулыш алып, городовой күрсәткән тыкрыкка борылдылар. Шуннан соң әллә нинди урам тыкрыкларда бик озак адашып йөрделәр. Ахырда каланың татарлар яши торган ягына килеп чыгып, үзләренә кирәкле мәдрәсәне эзләп таптылар. Әкрәм карыйның улы Исмәгыйль шушы мәдрәсәдә укый иде. 13 яшьтә генә булуына карамастан, ул бик тере, зирәк акыллы һәм сүзгә оста малай булып, аның бу сыйфатлары әнисе Җиһан абыстайдан күчкән иде. Мәдрәсәдә үткән 6 ел гомеренең беренче елларында аңа һәрбер ярлы ата баласы өлешенә тия торган җәбер мыскылларны күп татырга туры килсә дә, соңга таба ул үзенең зирәк акылы, сүзгә осталыгы, җырлыгы белән шәрикләре арасында бер тигез дәрәҗәгә ирешкән иде. Әтисе белән Сафаны күргәч тә, Исмәгыйль мәдрәсә казый янына йөгерде һәм озакламый аңардан кунакларга мәдрәсәдә кунып чыгарга рөхсәт алып кайтты. Ат тугарылды, өстенә озын җиңле камзул, аягына агач башмак кигән Исмәгыйль шаярта көлә Сафа белән Әкрәм карыйга чанадан әйберләр бушатышырга кереште. Бераздан азык-төлек тиеннәре, атка ашатырга дигән бер капчык солы
һәммәсе Исмәгыйль яши торган бүлмәгә күчерелде. Кысан һәм тынчу бүлмәгә 8 шәкерт урнашкан иде. Шулай булса да көтмәгәндә килеп төшкән мусафирларга шәкертләрнең һичберсе гаҗәпсенмәде, авырсынмады. Авылдан балаларын күрергә килүче ата-аналарның мусафирханәләрдә кунып, акча сарыф итмәс өчен туп-туры мәдрәсәгә килеп төшүләренә алар инде күптән күнеккән иде. Әммә бу юлы Әкрәм карый улы янында куна калырга җыенмады. Ачлык елны калага алып килеп, бай сәүдәгәрләргә асраулыкка урнаштырып киткәннән бирле күрешмәгән 2 олы кызын да барып күрәсе бар иде әле аның. Шул сәбәпле улының мәдрәсәдәге укуы, тормыш көнкүреше турында бераз сораштырып, үзе дә Исмәгыйльгә 1-2 сүз белән авыл хәбәрләрен ирештергәч, карый урыныннан торды һәм, тәһарәт яңартып, юлда укылмый калган намазларын укырга кереште. Намаз укылып беткәч, өс-башын тәртипкә китереп, сакал-мыекларын сыйпаштырып, бераз көязләнеп алды да, улы һәм бүлмәдәге бүтән шәкертләр белән ягымлы гына саубуллашып, кызларына дип чыгып китте. Сафа исә мәдрәсә торагында куна калды. Әкрәм карыйның кызлары инде яшьлек чорын үтеп, икесе дә үзләре асрау булып торган йорт хуҗаларында хезмәт итүче приказчикларга кияүгә бирелгәннәр һәм мөстәкыйль тормыш алып бара башлаганнар иде. Бала һәм үсмер чаклары ата-ана канаты астында үтсә дә, алар эштән һичбер вакыт бушамас әниләре Җиһан абыстай тәэсирендә булса кирәк, кечкенәдән үк авыр хезмәткә, тормышның төрле ыгы-зыгыларына күнегеп үскәннәр һәм ачлык елының мәңге онытылмас авырлыкларын үз җилкәләрендә татаганнар иде. Шулай ук аларның каладагы хәзерге тормышлары да бик татлы түгел иде бугай. Әкрәм карый башта кече кызын күреп чыгарга булды. Әтисе килгәндә кызы бай хуҗасының аш өендә булашып йөри иде. Хәер, башка торыр почмагы булмаганлыктан, аның бөтен гомере диярлек шунда уза. Хәтта әллә нигә бер усал телле һәм үтә бәйләнчек бай хатыны рөхсәт иткән очракларда аш өенең идәненә урын җәеп, берничә сәгатьлек төнге ял вакытында шунда үзенең ирен дә кундырып чыгаргалы иде. Әммә әти кеше кызының шундый авыр хәлдә яшәвенә әллә ни хафаланмый. Аны гадәти бер күренешкә санап, бай каршындагы күндәм хезмәт иртәме-соңмы үз нәтиҗәсен бирер һәм кызы хуҗасының хәер-фатихасын алып, киләчәктә үзенә матур, җитеш тормыш корып җибәрер дип ышана иде. Өлкән кыз да әтисен бай йортының аш өендә каршылады. Исәнлек-саулык сорашканның соңында Әкрәм карый: «Кызым, мин синдә кунарга калырмын ахры», дип туп-туры үзенең ниятен белгертте. «Бик әйбәт булыр, әткәй, әйдә, өйгә узыйк», дип җавап бирде кызы һәм әтисен ишегалды аша мунча белән хезмәтчеләр өе арасына кысылып утырган янтык бер кечкенә өйгә таба алып китте. Әкрәм карыйның кызы ире белән шунда яши иде. Өйгә кергәч хатын ашыга кабалана, калай лампага ут кабызды да, эш урынында юклыгын Байбикә сизеп калмагае дип, кире пешекчеләр бүлмәсенә йөгерде. Анда аның әле төн уртасына кадәр җитәрлек эше бар иде. Өйдә Әкрәм карый бер ялгызы калды. Нигә тотынырга белмичә шулай утыра торгач, ул кесәсеннән тәсбихын чыгарып, аның төймәләрен тарткаларга кереште. Аннары авыз эченнән генә бик озаклап дуга һәм аятьләр укыды. Шул ук вакытта ул ишегалдыннан ишетелгән һәрбер аяк тавышына колак сала һәм ишектән кызы яки кияүе килеп кергәнен сабырсызланып көтә иде. Вакыт узды да узды, әммә ишектә һич кем күренмәде. Әкрәм карыйның иртәдән бирле тамагына берни капканы юк иде. Шул сәбәпле аның бик ашыйсы килә башлады. Шыксыз өй эчендә ул шулай бик озак онытылып утырды. Ул үзенең шәһәргә нинди йомыш белән килгәнлеген дә истән чыгарган иде. Аның күңелен ниндидер аңлаешсыз бушлык, канәгатьсезлек хисе биләп алды. Ниндидер сызлаткыч нәрсә йөрәгенә авыр таш булып ятты. Арган мидә күңелсез уйлар бер-бер артлы агылды да агылды. Ниһаять, Әкрәм карый сәке өстендәге түшәк мендәрләр өеменә башын төртеп, үзе дә сизмәстән йоклап китте. Майы бетеп, пыскып утырган лампаның ялкын теле кинәт сикереп куйды һәм шул ук минутта ишек ачылып китеп,
өйгә чандыр гәүдәле, сулган йөзле, озын саргылт мыеклы яшь кенә бер кеше килеп керде. Бу Әкрәм карыйның кияве иде. Әкрәм карый күзләрен ачты һәм кияве белән исәнләште дә: «Эшең бик күптер ахры, кияү, соң кайтасың», – дип куйды. «Һей, эшнең аның көн-төн эшләсәң дә бетәсе юк, бабай», – диде кияү кеше зарланып. «Байда хезмәт итү тәмуг газабы белән бер ул. Ярты төн җитмичә эштән һич бушап булмый». «Язмыштан узмыш юк диләр, улым, зарланма. Тырышлыгың, түземлегең буш калмас. Хуҗаң кайчанда бер үзеңә хәер-фатихасын бирер, Алла боерса. Ә байның хәер-фатихасын алмыйча аякка басып булмый». «Шул хәер-фатихага өмет итеп яшәгән булабыз да инде, бабай. Юкса кайчак муенны элмәккә тыгар дәрәҗәгә җитәсең». Сүз тукталып калды. Кияү кеше кара тула чикмәне белән бүреген салып чөйгә элде дә, шундый ук кара төстәге кызыл төймәле казакиның күкрәк кесәсеннән көмеш чылбырлы зур түгәрәк көмеш сәгатен чыгарды, кечкенә бакыр ачкычы белән бик тырышып аның пружинасын борды. Шуннан соң тәһәрәт яңартып намазга утырды. «Бабай, әйдәгез, хезмәтчеләр өенә барып килик. Ходай биргәне белән тамак ялгап алырбыз», – диде ул, намазны укып бетергәч. Хезмәтчеләр өендәге озынча өстәл өстендә аларны табак белән аш көтеп тора иде. Табын әйләнәсенә приказчиклар утырышкан. Әкрәм карыйны кунак буларак түргә утырттылар һәм кашыкның да зуррагын, яңарагын сайлап бирделәр. Аш аз һәм әчи башлаган булса да, Әкрәм карый бик яратып тәмләп ашады. Ул хәтта янында үзе кебек үк карыны ачкан кешеләр утыруын һәм алар өчен пешерелгән ашны ашавын да онытты. Хәер, приказчиклардан берсе дә аңа моны сиздермәде. Ашап-эчеп бетергәч, Әкрәм карый белән кияү кеше яңадан үз бүлмәләренә юнәлделәр. Кияү белән дөнья хәлләре турында сөйләшеп утырган арада карыйның кызы да кайтып җитте. Бөтен төс-кыяфәтеннән арыганлык, газап билгеләре сизелеп торган бу хатында хәзер элеккеге чаялыкның, калага килгәнгә кадәр булган шат күңеллелекнең, кайчандыр күзләрендә елтырап торган яшьлек дәртенең әсәре дә булмыйча, алар урынына сулган йөз, эчкә баткан моңлы күз карашы, хәсрәттән алсулыгын югалткан салынкы иреннәр генә торып калган иде. Әкрәм карый кызындагы бу үзгәрешне әллә күрмәде, әллә күреп тә йөккә узуына юрап калдырдымы, һәр хәлдә аның йөзендә бернинди борчылганлык, пошыну сизелмәде. Йокларга ятар вакытта җитте. Ләкин тар сәкедә 3 кеше йокларлык урын юк иде. Шул сәбәпле кияү кеше чикмәне белән мендәрен күтәреп хезмәтчеләр өенә юнәлде. Кызы белән ялгызы гына калгач, Әкрәм карый: «Ничексең, кызым? Эшең бик авыр түгелме? Арымыйсыңмы?» – дип сорады. «Арымаган кая инде ул? Көнезең эштән бушамыйсың, кичкердеме билне бөгәр хәлдә юк. Байның ашы да агу кебек бит аның, шундук кире чыга. Белсәң иде, шундый авыр, шундый кыен әткәй, кайчакларны дөнья йөзендә күрәсе килми башлый. Эшне ташласам да куркам, минем аркада иремне дә куып чыгарырлар дим. Аннан нишләмәк кирәк?» «Ирең белән ничек торасыз соң? Татумы?» «Татумы дип, минем аны күргәнем дә юк диярлек. Күрсәм дә шул төн җиткәч кенә күрәм. Анда да сөйләшергә вакыт тими, тизрәк йокларга карыйсың. Икебез дә эттәй арыган булабыз. Чит ят кешеләр кебек яшибез. Үз ихтыярың, үз иркең булмагач, нинди тормыш ди инде ул?» «Сүзләрең бәлки дөрестер дә, кызым. Тик син байның хәер-фатихасы турында да онытма инде. Хуҗаңның хәер-фатихасын алмасаң, һич кайчан аякка баса алмассың, һич кайчан үз уяң булмас», – диде Әкрәм карый. Кызы әтисенең сүзләрен җавапсыз калдырды. Урын җәеп йокларга яттылар. Әммә шушы сөйләшүдән соң Әкрәм карыйның кызы төне буе керфек какмый чыкты. Бары таң сызыла башлаганда гына күзләрен йомды. Иртәгесен пешекчеләр бүлмәсенә килеп керүенә үк Байбикә аны:
Шушы көнгә тикле йоклап ятмасан ярамаган шул, дип, гадәттәге җан әрнеткеч сүзләр белән орышып, ачуланып каршы алды. Атаң килде дигәч тә, эшләмичә йоклап ятарга да ярый дип белдеңмени? Иреңнән аерыла алмыйсыңмыни? Бигрәк узынып киттегез. Мин үзем дә байда асрау булып торган кеше. Таң әтәче кычкырганчы ук торып, бөтен эшне бетереп куя торган идем. Байлар кергәнче инде барысы чиста, идәне себерелгән, савыт-сабасы юылган була иде. Ә хәзер һәрбер бетле хәерче әллә кем булып кылана. Хуҗасы кереп уятмыйча урыныннан да кымшанмый. Байбикәгә каршып тору файдасыз иде. Шуңа күрә Әкрәм карыйның кызы бер сүз дә әйтмичә үз эшенә тотынды. Ул арада Әкрәм карый бай йортыннан чыгып мәдрәсәгә юл тотты. Исмәгыйльләр бүлмәсенә барып кергәндә, улы белән Сафа бергә шәйләп утыралар иде. Карый да алар яныннан урын алып табынга утырды. «Апаларыңның иртән чәй эчү гадәтләре юк икән», дип куйды ул зарлангандай. «Алар анда рәтләп йокыда күрмиләр, ә син чәй турында сөйлисең тагын», дип җавап бирде Исмәгыйль. Элек-электән кул хезмәте белән алыш-биреш итмәгән һәм табигате белән ялкау Әкрәм карый үз кызлары өлешенә тигән авыр язмышның сәбәпләрен белми генә түгел, бу турыда уйлап та карамый иде. Исмәгыйль исә киресенчә, күп нәрсәне инде аңлый, чамалый, тормышның теге-бу мәсьәләләре турында үзенчә фикер йөртә башлаган иде. Чөнки ул үзе дә кимхурлыкны аз күрмәде. Аның әле дә хәтерендә, ачлык елны авылда чагында ул, карны бик ачыккач, мәзин малае Кәрим белән икәүләп балчыктан әвәләгән күмәчләрнең берсен ипи итеп ашаган иде. Икенче бер тапкыр Шәмси муллалар өендә рөхсәтсез ипи сундырып алган өчен Асма остабикә сугып кулын авырттырганын да яхшы хәтерли иде. Шулай ук мәдрәсәгә беренче килгән елларда күргән җәбер-золымнар да аның хәтерендә бүгенгедәй аермачык саклана. Чәй эчеп бетергәч, Әкрәм карый дога кылып урыныннан торды да, мәдрәсә дамулласы Кәрим ахун белән күрешеп, фатихасын алырга дип, бүлмәдән чыгып китте. Кәрим ахун алдагы көнне генә мәдрәсәгә улын күрергә килгән Әкрәм карыйның ишле бала-чагалы ярлы бер хәлфә икәнлеген ишеткән иде инде. Шуңа күрә ул аңардан нинди дә булса бүләк яки садака өмет итмәде һәм хәлфәне сыйсыз-чәйсез тиз генә озатырмын дип уйлады. Кәрим ахун аны ишек бусагасына чыгып каршы алды. Куллар бирешеп, аяк өсте генә дога кылынгач, Әкрәм карый әйтә куйды: «Менә хәлегезне белеп чыгым дип кергән идем әле. Исән-сау гына торасызмы, тәкъсир? Безне дә хәер дугагыздан калдырмагыз инде. Хусусан углым Исмәгыйль турында да берәр сүз ишетеп булмасмы диюем. Андый-мондый хилаф эшләре юктыр бит». Кәрим ахун Исмәгыйльне белми иде. Үзенең шәхси эшләреннән һәм төрле кунак мәҗлесләргә йөрүдән бушамаганга, ахун мәдрәсәдә бик сирәк күренә. Һәм андагы йөзләгән шәкерт арасыннан Исмәгыйль шикелле ярлы бер шәкерт турында хәбәрдар булуны үзе өчен кирәкле дип тә санамый иде. Шулай да ул аны бик белгән кеше шикелле җавап бирде: «Углың бик тәүфиклы, инсафлы күренә, хәлфә. Мөгаллимнәре дә мактый, сәләтле, тырыш шәкерт диләр. Бигрәк тә моназарада зиһенле диләр. Алла боерса, галим булыр углың. Гөләмә арасына кергәч, синең белән мине дә дугасыннан калдырмас, иншалла». Күзгә карап болай ялган җавап бирүенә Кәрим ахун үзе һич тә уңайсызланмады. Киресенчә, тиешле урында шулай юата белүне ул мөдәррис кешегә хас бер күркәмлек, осталык итеп саный иде. Аннары сүз дөнья хәлләренә күчте. Ахун Әкрәм карыйдан калага ни өчен килүен сорагач, тегесе бер-ике сүз белән генә аңа үзенең йомышын сөйләп бирде. «Әйе, сездәге ул чуалышлар, үтерешләр турында без дә бераз ишеткән идек», – диде ахун. «Ата-баба динен яклау бик мәгъкүл эш анысы. Тик Коръән безгә түрәләрне ихтирам итәргә, аларның әмерләренә буйсынырга куша бит. Ихтимал, Аллаһы Тәгалә сезнең түземлекне, тугрылыкны гына сынап карамакчы булгандыр.
сез мөселманнарга тап төшерердәй хурлыкны эш кылгансыз. Түрәләрдән алай узып эш кылырга ярамый, хәлфә. Мужик халкы белән эш кылу кыен икән шул, тәкъсир. Бер дуласа туктатырлык түгел икән аны. Юлындагы һәммә нәрсәне вата җимерә башлый икән. Кем хаклы да, кем хаксыз аларга барыбер. Һич тыяр чара юк. Ә мин инде халык ихтыярына каршы килә алмадым. Син, карый, Бохараи шәрифтә укып, зур гыйлем истәп кайткан кеше. Сиңа ул надан халыкны бераз тыярга, законга каршы барудан туктатып калырга, үгетләргә кирәк булган. Бер кавым сүзсез торганнан соң, Кәрим ахун йөзенә итәгатьле бер чырай чыгарып: «Шулай да син Гәрәй морзаны күреп, сөйләшеп карале. Ул безнең бердән-бер мөселман адвокатыбыз. Түрәләр аны бик ихтирам итәләр. Өенә кунакка килеп йөриләр. Аның үзен дә өйләренә чакырып кунак итәләр. Аннан соң Сукыр Каюм белән дә сөйләшеп узу зыян итмәс. Аны да урыс улак белән аралаша дип сөйлиләр. Айтбай йортында тора бугай. Сорашырсың, күрсәтерләр. Ә инде соңыннан кирәге булса, урысның үзенә дә барып килерсең». Яхшы киңәшегез өчен зур рәхмәт инде сезгә, тәкъсир. Аллаһы Тәгалә озын гомерләр бирсен, дип, рәхмәтләр әйтә-әйтә, Әкрәм карый китәргә җыенган иде дә, ахун аны туктатып: «Бүген өйлә намазына мәчеткә кил», диде. «Аннан бергәләп Мортаза байларга барабыз. Анда бүген гөләмә мәҗлесе җыйналачак». Әкрәм карый ахунның тәкъдимен тирән канәгатьләнү белән кабул итте. Авызда төкерек кибә торган эссе көннәрнең берсе. Каспий диңгезеннән алып Кытай чикләренә хәтле җәелгән Казак сахрасының очсыз-кырыйсыз төсле күренгән бер комлык тирәсе. Эч пошырырлык дәрәҗәдә бушлык, мәңгелек йокыга талдырырлык дәрәҗәдә тынлык иде. Түбә-түбә булып тезелеп киткән ком өемнәренең бер генә төсле күренешләре күзләрне талдыра. Җирдәге ком диңгезе өстеннән каплап коршап алган соргылт зәңгәр күк йөзендә ялгыз йөзгән кояш зур ут шары шикелле кыздыра, яндыра, көйдерә. Аның мидән алып табан астына хәтле бөтен тамырлар буенча йөри торган көчле һәм эссе нурлары әллә нинди ару талчыгу тойгысы биреп, кешеләрне эленке-салынкы бер хәлгә төшерә. Буыннарны йомшарта, хәлсезләндерә. Берсенең койрыгына икенчесе тагылып, кыр казларыдай тезелгән 53 дөядән торган кәрван шушы серле һәм тын бушлык эчендә ялгыз йөзә. Бер көйгә салмак кына атлап алга бара, үргәнештән Оренбурга кайтып килә иде. Менә бер мәлне борынтык агачына бәйләүле сүз бавы тартылып, борыннары авырткан дөяләр ямьсез тавыш белән акырып җибәрделәр. Ул да булмады, уртаданрак барган дөя өстенә беркетелгән көймә эченнән бер егетнең: «Киләдер лә кәрван, әй киләдер, Бохарадан түгел лә Хивадан, абау гөлкәем. Безнең болай йөрүебез бәндәләрдән түгел лә Ходайдан, абау гөлкәем», дип җырлаган тавышы ишетелде. Кара кучкыл йөзле, сирәк кара сакаллы, уйнаклап торган үткен кара күзле, ялан аяклы һәм башына ак яулык бәйләгән кушчы казах озын кәрван буенча бер баштан икенче башка йөгерә-йөгерә дөяләрне куып бушаган арада моңлы тавыш белән сузып-сузып кына үләң әйтергә кереште. Ул да үз иркәсен, башына укалы кызыл чаркат кигән кыйгач кашлы сахра кызын мактый иде. Бу тавышлар һәммәсе бергә буталып, киң һәм тын бушлыкка таралалар. Һәм еракларда тагын кабатланып яңгырыйлар иде. Ләкин аңар карап табигать үзенең моңлы гармониясын югалтмады. Ул тавышсыз һәм тын музыкасын уйнавында дәвам итте. Авызындагы чүбеген күшәп, як-ягына каранып барган дөяләр кәрваны узып киткәч, киң һәм буш сахра тагын үзенең серле һәм моңлы тынлыгында тирбәнә калды. Ишелеп куелып торган ком дулкыннары өстендә тезелеп киткән вак-вак чокырлардан гыйбарәт дөя эзләре андагы гармонияны бозарлык түгел иде. Ул арада алдагы дөя өстендәге көймәнең арткы як чүпрәген берәү ачты да,
үз артына сузылган кәрван буйлата ачы тавыш белән «Ау!» дип кычкырды. Бу кеше кәрванбаш Вахит булып, аның болай кычкыруы кодыкка, коега җиткәнлекне белдерү иде. Сыртына йөк тарткан дөяләр арасындагы кайсы бер көймәләр эченнән дә кеше башлары сузылып, кәрванбаш әйткән сүзне кабатладылар һәм шулай итеп Вахит тавышын ишеткәнлекләрен белдерделәр. Бу сүзнең мәгънәсен дөяләр дә аңлады булса кирәк. Алар да муеннарын алгарак сузып, ялкау адымнарын җәһәтләтә төштеләр. Бераз баргач, элекке кәрваннардан калган чүп-чар һәм дөя шакшылары белән бераз каралган уйсу җир күренде. Шул тирәдә бер югары, бер түбән таба очып кайнашкан эреле-ваклы чүп-чуар кошлар төркеме кәрван якынлашкан саен сирәкләнде, азайды һәм бөтенләй таралып бетте. Бу уйсу җир әлеге кодык иде. Кәрван туктады. Дөяләр чүктерелеп, сыртларындагы йөкләре җиргә төшерелде. Кушчы казак аларны электән әзерләнгән чикамыр белән сыйлый башлады. Кәрванчыларның берсе йөктән чуен казан белән тимер таганны чишеп алды. Берәүсе икенче бер дөя йөгеннән саксавыл агачы актарып китерде. Тагын берсе тиредән тегелгән чиләк белән сай кодыктан су чыгарып казан асты. Берәүсе казан астына ут ягып чәй кайната башлады. Кәрванбаш Вахитның көймәсе эченә әзерләнгән табынга сухари, каклаган ит, җимеш, эрек, крендель, май салып пешерелгән юка төче күмәчләр, майга куырылган бавырсаклар килде. Кушчы казактан башка алар 7 кеше булып, берсе әлеге Кәрванбаш Вахит, икесе кәрвандагы бөтен малның иясе казан байлары, калган 4се аларның хезмәтчеләре иде. Алар уйнап көлеп, шаярышып, әкиятләр сөйләп, көннең эсселегеннән зарланышып, чәй эчәргә тотындылар. Дөяләрне ашаткач, табынның бер читенә килеп чүгәләгән кушчы казакка да бер крендель, берничә сухари һәм бер кәсә калдык чәй бирелде. Мәхмүд Галәү. Мөхаҗирләр. Тамак туйган, сусын басылган иде инде. Кояшның кыздыруы басылганчы һәм дөяләр бераз хәл алганчы, алар үзләре дә ял итә торырга булып, көймәләренә таралыштылар. Һаман да уты сүнеп бетмичә пыскып утырган чәй казаны янында әлеге кушчы казак кына дөяләрне күзәтә калды. Юлчылар шыбыр тиргә батып, тирән йокыга талганнар иде. Шул вакыт кәрван тирәсендә кинәт ниндидер шау-шу купты. Ят тавышлы таныш булмаган сүзләр гөрләп ишетелде. Кушчы казакның «Уйбау-ау! Җылдам торыңдар! Җау килеп калды!» дип кычкыруына кәрванчылар йокыдан уянып җитмәсәләр дә сикереп аякка бастылар да атылып тышка чыктылар. Кәрванны атка менгән 25ләп кеше чолгап алган иде. Башкалар ни әйтергә, нәрсә эшләргә белмичә аң-таң калып аптырап торганда, эшне бик тиз аңлап алган Кәрванбаш Вахит көймәсеннән чыкмыйча гына рәттән 2 тапкыр мылтыктан атып җибәрде. Ләкин һич кемгә тигез алмады. Кайсы бер дөяләр генә бераз әсәреп аякка бастылар да, койрыкларын бот арасына кыстырып, муеннарын суздылар. Вахит мылтык күбәгенә яңадан дары салып ашыга-ашыга кабаланып чүбен тигечләп азапланганда, әлеге атлыларның берсе сикереп атыннан төште дә: «Һей, атаңа нәләт нугай урыс! Ут чакпаң белән безне шышытайың дипме идең? Ягъни, мылтыгың белән безне атып үтермәкче идеңме әллә?» дип килде дә, Кәрванбашны уенчык шикелле бөтереп алып, җиргә тәгәрәтте. Кулындагы иске мылтыкны җилтерәтеп тартып алып, җиргә бәреп сындырды да, көчле куллары белән читкә җалланып, тирбәлеп торган төсле күренгән ком дулкыннары эченә ыргытты.
Кәрванбаш Вахит куркып каушап калган иде. Ул ни әйткәнен үзе дә белеп җиткермичә, калтырангарак тавыш белән: «Синдәргә ни кирәк? Ни җирлек, кай ыру буласыңдар?» – диде. «Белсәң адайың, белмәсәң кодайың без», – диде атлыларның берсе. «Кедертпәй җылдам айтыңдар, малма җанба», – дип өстәде икенчесе. Мәсәлә бик ачык иде. Мал яки җан сораган баскынчы казакка җавап бирүче булмады. Кәрван малын баскынчыларга үз кулың белән тоттырып җибәреп, илсез чүлдә, ком сахрасында каңгырып калып, ачтан үлүгә караганда сугышып үлү артык. Шуннан башка юл юк иде. Моны һәркем шулай аңлады. Шуңа күрә дә Кәрванбаш Вахит ияк кагу белән юлдашлары кулларына эләккән гөрзиләрен, чукмар башлы тимерләрен күтәреп, кайсы тәкбир әйтеп, кайсы яман сүгенеп, җан ачысы белән атлыларга ябырылып һөҗүм иттеләр. Тимерчебек катнаштырып үрелгән камчылар белән коралланган 25 атлы кеше өчен җәяүле 7 бәндәне җиңү бәрәңге ашаудан да җиңел булачагы билгеле. Шуңа күрә алар кәрванчыларны бик тиз бөгәрләп салдылар да кулларын артка каерып бәйләделәр. Шуннан соң үзләренең киң төпле тире чалбарларын салып, тоткыннарны шул чалбарлар төбенә аерым-аерым бөгәрләп, йомарлап тыктылар һәм балакларын җыерылмалы бөрмәләрен тартып, чытырдатып кысып бәйләп аяк астына ташладылар. Бу эш беткәч, кәрван дөяләренә яңадан үз йөкләре өстәлде. Казанга алып кайтырга әзерләнгән үргәнеш маллары бөтен кәрваны белән Адай иленә юнәлдерелде. Кушчы казакта Оренбурга барасы урында Кәрванбаш Вахитның көймәсе эченә кереп кырын яткан килеш, дөя өстендә акрын гына тирбәлеп, Адай иленә карап юл тотты. Кәрванчылар тире чалбарлар төбендә ыңгырашып, сыкранып, тамаклары беткәнче кычкырып, әҗәлләрен көтә калдылар. Ләкин язмыш аларга әҗәл әзерләмәгән икән әле. Икенче көнне кичкә таба шушы кодык янына тагын бер кәрван килеп туктады. Теге мискеннәрне интектергеч үлемнән йолып алып, тәрбияләп Оренбурга алып кайттылар. Алар шунда байтак вакыт дәваланып ятканнан соң гына Казанга үз өйләренә кайталдылар. Бу кәрванчы байларның берсе Үргәнеш белән Казан арасында кәрван йөртеп сату итүче. Эчке Русиядән Үргәнеш һәм Хивага кызыл мал, китап, Коръән, савыт-саба, тимер һәм чуен әйберләр шикелле фабрика һәм завод маллары илтеп, аннан ефәк, каракүл, илтер, җимеш һәм дөге шикелле нәрсәләр алып кайтып кәсеп итүче атаклы һәм данлыклы Мортаза бай иде. Башка юлдашлары чибәр савыксалар да, Мортаза бай шушы вакыйгадан соң имгәнеп калды. Чалбар төбенә бөгәрләнеп салынган чагында аның әллә нинди тамырлары өзелеп, арка җекләре имгәнеп, аяк-кулы хәрәкәтләнмәс, кузгалмас булган иде. Шул сәбәптән аны күтәреп, я кечкенә арбага утыртып, тартып йөртә башладылар. Ул үзе кәрван белән йөри алмас булса да, сәүдәсен кәрван йөртеп, Хива һәм Үргәнеш белән алыш-биреш итүен һаман туктатмады. Таланса да байлыгы кимемәде. Бәлки, уңышлы сәүдәләр һәм туктаусыз йөреп торган кәрваннарның бәлә-казага очрамастан, бәрәкәтле өлкәнең файдалы малын Казанга ташып торулары аркасында аның дәүләте арта барды. 1897 елгы сан алу мәсьәләсен сылтау итеп, бунт чыгарган татар авылларын коточкыч зур җәзалар көткәндә, Мәүлә Кылы авылы крестьяннары исеменнән патшага прошение бирер өчен Казанга килгән ярлы һәм юаш хәлфә Әкрәм карый шушы Мортаза байга гөләмә мәҗлесенә барачак иде. Мортаза байның көзге шикелле ялтыраган паркет идәннәре өстенә хәтфә келәмнәр җәелгән һәм зур-зур кәндилләр, киң биек көзгеләр белән бизәлгән иркен заллары халык белән шыгрым тулы иде. Анда бөтен шәһәрнең якын тирәдәге авылларның атаклы дамулла һәм ишаннарыннан башлап, мәзиннәр, хәлфәләр, соры кортлар, сукыр суфилар, Коръән хафизлар, пүркиләр һәммәсе дә бар.
Ул заманның гөләмәсе барысы да шунда булып, арада Әкрәм карый шикелле болай гына туры килүче мусафир гыйлем әһелләре дә күп иде. Мәхәлләнең мәчет картларыннан алып шәһәрнең күзгә күренгән сәүдәгәрләре, хаҗилары, хәтта аз-маз халыкка аралашкан морзалары да шунда җыйналган иде. Бу соңгылары озын чәчләрен башларына ятышмый торган инҗеле түбәтәйләре астына яшереп, һәм фрак өстеннән генә киелгән озын һәм киң чапаннарына уралган килеш идәнгә чүккәннәр. Чалбар тезләре чыгуга да илтифат итмичә, каткан аякларын азапланып бөкләп, күзәттә чагында истибрага кысталган солдат төсле чирәшеп, кәкрәеп, җыерылып тезләнгәннәр. Аяклары ычкынып китеп, көлкегә калудан курыккан сыман бер кыяфәт белән әсәреп, томраеп утыралар иде. Дәмулла Кәрим ахун белән Әкрәм карый Мортаза байның матур пыялалар белән чуарлап эшләнгән парадный ишегеннән керделәр дә, туннарын салып хезмәтчегә тоттыргач, чапан җиңнәрен беләккә таба азрак җыерып, хәтфә келәмнәр җәелгән ак мәрмәр баскычтан югары менеп киттеләр. Анда кунакларны каршы алып, һәркемне үзенә тиешле табынга озатып торучы башка бер хезмәтче кулындагы кәгазенең Кәрим ахун исеме язылган турысына билге салгач, яңа килүчеләрне кайсы залга кертәсен янындагы малайга ишарәләде. Теге малай аларны: «Әйдәгез, хәзрәт, менә монда рәхим итегез», дип ияртеп, чалмалы халык белән тулы бер залга кертте. Кәрим ахунның мәһабәт гәүдәсе ишектә күренү белән, залдагы чалмалыларның дәмулла булып җитмәгән муллалары урыннарыннан кузгалып юл бирделәр. Тагын һәркем үз урынына утырды. Дуга укып битне сыпырганнан соң, ахун да, карый да мәҗлестәге кешеләрнең һәрберсенә берәм-берәм түбән карап, ияк кагып, «Исәнме, саумы, сәламәтме?» дип сорашып чыктылар. Халык җыйналып беткән төсле булып, заллар һәм идәнгә әзерләнгән табыннар тәмам тулган иде. Шул чакны эчтәге бүлмәләр ягыннан әллә нинди чыр-чыр иткән ямьсез тавыш ишетелде. Муллалар азрак төзәтенгәләп, тамак кыргалап алып, ниндидер бер мөһим эшкә әзерләнгән кыяфәткә керделәр. Янтыктагы бер ишек кинәт ачылып китте. Башына кара чуклы кызыл түбәтәй кигән һәм җиңсез кара казакилы, ак күлмәкле, кәҗүл читекле бер малай чыбыктан үреп ясалган, резинкалы тәгәрмәчләр кигезелгән кечкенә һәм матур гына бер арба тәгәрәтеп чыгарды. Арбада кечкенә гәүдәле, зур башлы, йонлач битле бер карачкы утыра иде. Малай арбаны тәгәрәтеп, залның бер почмагынарак китерде дә, күпер сыман бер биек урынга менгезеп урнаштырды һәм, кесәсеннән бер ак яулык чыгарып, әлеге йонлач битнең авыз-борынын, атылып чыгардай акаеп торган зур калку һәм ямьсез күзләрен сөртеп алды. Бака тавышыдай ямьсез тавыш тагын шәрелдәде. «Исән килдегезме, хәзрәтләр?» Бөтен чалмалыларның бер юлы тәкбир әйткәндәгедәй гөрләтеп, «Әлхәмдүлилләһ, Мортаза абзый!» дип җаваплаулары киң, биек зур залда бер авык яңгырап торды. Әкрәм карый, «Мортаза бай шушы үзедер инде ахры», дип уйлап куйды. Чынлап та, теге вакытта юлбасарлар тарафыннан таланып һәм шул чагында имгәнеп калган Мортаза бай шушы үзе иде. Исәнлек-саулык сорашып, дугалар кылгач, Мортаза бай табынга карап, ияге белән бер ишарә ясаган төсле итте. Озын кара җөббәле һәм башына гәрәп чалмасы кигән бер Коръән хафиз Мисыр мәкаме белән көйләп Коръән укыды. Чалмалылар табынындагы һәркемгә берәр сум садака яуды. Тагын дуга кылынды. Аннан соң табынга аш килә башлады. Һәр табынның берәр мәзине яки мәзин урынына утыручысы чапан җиңнәрен сызганып аш бүләргә кереште. Бер яктан ашау, икенче яктан муллалар табынында моназара башланды. Иң беренче сүз тоз кабу турысында булды. Тозны аштан элек кабаргамы, соң кабаргамы? Әллә элек тә, соң да кабул сөннәтме? Гөләмә дүрткә бүленде. Бер төрлесе элек кабу сөннәт дисә, икенчеләре аштан соң кабу фарыз дип җикеренде. Бер як һәр икесе мөстәхәб дип әтәчләнсә, дүртенче төркем «Ни эшләсәң дә ярый, бер дә капмасаң да зарар юк» дип китте. Әвәлгеләре бу соңгы төркемне «кафир», «зиндиқ», «фасык» дип сүктеләр.
Булары тегеләрне ахмак надан дип атады. Һәр грух үз сүзен куәтләр өчен әллә нихәтле аят һәм хадис укып күрсәтте. Әллә ничаклы гакълый һәм нақлый дәлилләр китерелде. Әллә нинди мәшһүр китап исемнәре, борынгы дин галимнәренең исемнәре телгә алынды. Шулай да бу мәсьәлә һаман чишелмәгән килеш калып, моназара икенче мәсьәлә өстенә күчте. Намазда тәхият укыганда «Әшһәде» дип әйткән чакта уң кулның шәһадәт бармагын күрсәтергәме, юкмы? Җомга белән бергә өйлә намазында уку фарызмы, түгелме? Шәфәк батмый торган кыска төннәрдә ястү намазын уку фарызмы? Әллә 5 фарыз 4кә каламы? Шуның шикелле мәсьәләләр бер-бер атлы чыга торды. Берсен чәйнәп бетермәс борын икенчесенә күчерелде. Һәр мәсьәләдә чалмалылар әллә ничә төркемгә бүленеп кычкырыштылар, сүгештеләр, хурлаштылар, көфер пичәте басыштылар. «Лә нусәллим, лимә лә яҗүз», ягъни күнмибез, риза түгел. Ник дөрес булмасын? Нар 1000 кат әйтелде. Ләкин 1000 елдан бирле чишелмәгән даулы мәсьәләләр шул килеш кала бирде. Бүтән вакытлардагы шикелле, бу юлы да бөтен мәсьәләләр әлеге 4нче грухны сүгү белән бетте. Бөтен талашларның йомгагы җәдитчеләр дип йөртелә торган шушы грухны мәсхәрәләп, җәһәннәм төбенә олактыруга килеп терәлде. Татар дөньясы өчен күп һәм яңа мәсьәләләр тудырып, үзеннән соң күп гыйльми әсәрләр калдырып, күптән түгел генә үлгән Мәрҗәнигә ияртелеп, Сукыр Каюмны да, Фәйзханов белән Гаспринскийны да, яңа гына аты чыга башлаган Галимҗан мулла Бараудины да, урам телендә татарча әдәби китаплар язып чыгара башлаган яшьләрне дә барысын бер җепкә тезеп җәһәннәмгә аттылар. Мортаза бай арбасына утырган килеш муллаларның кычкырышуларын рәхәтләнеп тамаша итә иде. Чынлап та ул заманда яшәгән татар халкының театры, концерты, клубы, кәмите, музыкасы, киносы һәм радиолары барысы да шушындый гөләмә мәҗлесләрендә табыла. Бөтен күңел ачу һәм күңелгә мәгънәви азык бирү теләкләре шушы мәҗлесләрдә үтәлә. Чалмалы җүләләр бер Мортаза байга гына түгел, бәлки бөтен иреккән байларга күңел ачу өчен корал хезмәтен үтиләр, кәмит булалар. Бу мәҗлестә шуларның берсе иде. Әнә моназара белән мавыккан бер мулланың тәлинкәсендәге ашы бер дә кимемәгән. «Лә нөләссим, лимә лә яҗүз» дип кычкыра торгач, ашавын бөтенләй онытып җибәргән икән. Шуны күрү белән Мортаза бай шәрилдәп кычкырды. «Бу хәзрәтнең карыны ачмаган ахры. Ашыйсы килми икән. Алып китегез алдыннан тәлинкәсен». Берничә хезмәтче бер юлы килеп, әлеге мулланың алдыннан тәлинкәсен тартып алып киттеләр. Мулланың «мин ашамадым, ашыйм әле» диюенә дә карамадылар, тәлинкәгә ике кулы белән чирәшеп ябышуына да илтифат итүче булмады. Мортаза бай үзе ямьсез тешләрен ыржайтып, рәхәтләнеп көлә иде. Ул табынчы мәзингәдә: «Моннан булай бу хәзрәткә аш бүлмә, алдына тәлинкә кашык куйма, тамагы тук булгач мәҗлескә килмәсен иде», дип куйды. Мортаза байның гадәтләре бөтен мәҗлес әһленә билгеле булганлыктан, аның бу кыланышына гаҗәпсенүче күренмәде. Муллалар үзләре кара тиргә батып, тамаклары карлыкканчы кычкырышсалар да, байның ачуына дучар булмас өчен кашыкларын бик санап йөртәләр. Алларына куелган ашны бергә ашый башлыйлар, тигез киметәләр, бергә бетерәләр иде. Тәлинкәсе тартып алынган әлеге мулла бу кыланышка гаҗәпләнсә дә, үзен кимсетергә әзерләнүче күренмәгәч, әрләнмәде, хурланмады, кызармады. Казанчының ирке бар, кайдан колак чыгарса дип уйлады да, тәмләп ашаучыларның кашыкларына күзләрен ияртеп йөрткән килеш, мәче төсле ялманып утыра бирде. Әкрәм карый бу хәлне күреп, бераз курыкты һәм үз тәлинкәсенә күз салды. Аныкы башкаларныкыннан элегрәк бушаган иде. Бердәмлекне бозып торган бу күренеш билгеле Мортаза бай күзеннән дә яшерен калмады. Ул тагын шәрелдәде. «Әнә теге хәзрәтнең карыны ачарак төшкән икән. Ашны китерегез, өстә мәзин. Килгән кунак минем йорттан аш китмәсен». Әкрәм карый бераз кыстатып тормакчы булган иде дә, Кәрим ахун аның тезенә төртеп,
һәм байга ишетелмәслек итеп: «Карышып торма инде, төртелгәнче аша, үзең тыңламасаң кыйнатып та чыгара ул», дигәч, куркып ашарга тотынды. Аның тәлинкәсе бушаган саен Мортаза бай кушуы буенча аш өстәлә торды. Салган берсен карый ашап бетерә барды. Байның кәефе тәмам килде, дәрте почмакланды. «Мулла корсагы 7 бызау тиресеннән тегелгән була дип сөйлиләр иде. Бу хәзрәтнеке 12 үгез тиресеннән тегелмәгән микән?» дип тагын да ямьсезрәк бер тавыш белән шәрелдәп куйды ул. Муллалар елмаештылар. Кәрим ахун: «Бу хәзрәт мин алып килгән кунак иде, Мортаза абзый», диде. Бай тагын: «Бәрәкалла, ахун, кунагың уңган кунак икән, йөзеңне кызартмады», дип үзенең күңеле булганын белдерде. Ахун хәзрәт карыйның шул хәтле күп ашый алуының савабы үз өлешенә дә тигән сымак, бер горур кыяфәт белән егетләрчә тамак кырып алды. Бай карыйга карап: «Җиттеме, хәзрәт, туйдыңмы инде?» дигәч, карый: «Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин, Ходай аш итсен», диде һәм тулган корсагын киерә төшеп матурлап кикерде. Бай аның бу кыланышыннан тагын да кәефләнеп, ямьсез тешләрен ыржайтып, атылып чыгарга торган зур күзләрен кыса төшеп, тагын көлде һәм карыйны артык кыстамаска кушты. Шуның белән карый бик зур имтихан тоткан хисапланды. Шул сәбәпле булса кирәк, мәҗлес таралган чагында Мортаза бай карый белән әлеге ач калган моназарачы мулланы үзендә бер кич кунак булырга чакырды. Тегеләр, бик теләмәсәләр дә, байның сүзен аяк астында калдырырга ярамаганлыктан риза булдылар. Кунакларны җыйнак һәм кечерәк икенче бер бүлмәгә күчерделәр. Алар тәһарәт яңартып намазларын укып бетерүгә, бай үзе дә, 3 тәгәрмәчле дөлдөленә атланган килеш, шәрелдәп болар янына кереп җитте. Озаклап гәпләшү китте. Бик күп дини һәм милли мәсьәләләр тикшерелде, әллә кемнәрнең гайбәтләре ашалды, һич гөнаһсыз кешеләр тәмугка озатылды, әллә нихәтле ишаннарга, төрле надан хайваннарга оҗмах билеты бирелде. Тикшерелмәгән, җентекләнмәгән һичбер мәсьәлә калмады. Мортаза бай берәр сүз табып, мәсьәлә кузгатып җибәрә дә, карый белән теге мулла сүз көрәштерә башлагач, кәефләнеп читтән генә тамаша итә. Ике якның берсе җиңә башласа, я җиңелгән якка булышлык иткән булып, сүзне үстереп җибәрә, яки өр-янга бер мәсьәлә кузгата да, тагын да рәхәтләнә төшеп тамаша итәргә керешә иде. Дин һәм шәригать мәсьәләләре тикшерелеп беткән төсле булгач, сүз үзеннән-үзе дөнья хәлләренә күчте. Мортаза бай үзенең кәрван белән йөргәндә күргәннәрен сөйләргә тотынды. Хива һәм Үргәнич халкының тормышлары, урам һәм базарларда әкият сөйләп йөрүче дәрвишләре димсең, хан боерыкларын кычкырып халыкка белдереп йөрүче мөнәдиләре, шул өлкәнең кәттә гөләмәләре, гадел түрәләре димсең, угрының кулын кисү, зиначыны таш белән ату шикелле туры хөкем чыгаручы шәп казыйлары димсең, берсен дә калдырмады. Барысын да сөйләп узды. Әкрәм карый үзенең Бохарай шәрифтә күргәннәрен хикәят итеп, андагы түрәләрнең тагын да гаделрәк һәм казыйларның тагын да туры хөкемлерәк булганлыкларын күрсәтә торган мисаллар китереп, Мортаза бай сүзләренә өстәмә ясады. Аннан соң бай үзенең Үргәнич белән Оренбур арасында баскынчы адай казаклары тарафыннан талануын, тире чалбар төбенә салынып бәйләнеп ташлануын һәм шул чагында имгәнеп калуын бик озаклап сөйләде. Ахырдан: «Хәзер инде баскынчылар да азая төште, кәрванчылар да акыллыландылар», диде. «Хәзер һәркем яхшы коралланып йөри. Һич булмаганда кәрванда яхшырак киенгән берәрсен я Әхмәт байның улы яки энесе дип күрсәтәләр. Кәрванны Әхмәт байныкы диләр. Шуның аркасында баскынчылар тими, кәрваннар Әхмәт бай Хөсәенов аркасында таланудан котылалар», диде. «Бу Әхмәт байны әйтәм әле», диде теге мулла. «Үзе нинди һәйбәт кеше, ә үзе юк нәрсә белән чуала бит. Шул чаклы байлыгы белән аңар ни пычагыма кирәк булган ди динсез мулла күбәйтү, бисмилласыз китап тарату, мәктәпләргә кара такта тутырып балаларны аздыру. Ул садака хәерен туктатмаса,
уку-укыту эшләрен гыйлем әһле үзе генә дә башкара иде әле. Бай җавап бирмәде. Әкрәм карый исә: «Аллаһы Тәгалә һәр кемне тәүфыйк һидаяттан аермасын инде», – диде. «Амин», – дип куйды Мортаза бай һәм теге мулладан Казанга ни йомыш белән килүен сорады. «Мин үзем Хвалын өязендә бер кечкенә авылда имам булып торам», – диде мулла. «Авылыбыз кечкенә, ярлы, мәдрәсә биләп, дәрес әйтеп булмый. Форсатым барга күрә, башка бер саваплы эш артыннан йөри идем әле». «Ул нинди саваплы эш тагын?» «Әчтерхан янындарак бер җирдә бер бай урысның бик зур балык промыслысы бар. Монда эшләүче мөселман кардәшләребез бик күп, маңлайлары сәҗдә күрми, колаклары китап, Коръән сүзе ишетми. Урыс калмык арасында каралып яталар. Шуларга мәчет салып бирер өчен игъана җыйный идем». «Бәрәкалла, хәзрәт, саваплы эш артыннан йөрисең икән», – диде бай. «Мәчет салынса, мулла итеп куярлык кешеләре бармы?» «Үз улым мәхдүмгә тамга җыйнарбыз дип мәслихәтләшкән идек, насыйп булса». Бай тагын кәефләнеп киткән төсле булды. «Үзем дә шулайрак дип уйлаган идем аны», – дип күзләрен кысынкырап, аз гына елмаеп алды. «Соң үз авылыңызда мәктәп бармы?» «Кечкенә генә мәктәп сыман бинада мәхдүмебез укыткан булып маташа. Кулдан килгәне белән, әлхәмдүлиллаһ». «Бисмилласыз китаплардан апара, чабата дип кара тактага яздырып укытасызмы? Әллә искечәме?» «Юк, бай, юк. Әстәгъфирулла. Искечә укытабыз. Динне иман шартыннан әфтиякны иҗекләтеп, үзем исән вакытта безнең авылга кара такта кермәс әле, Ходай кушса». Бай йөзен Әкрәм карыйга юнәлдерде. «Сез ничек укытасыз, хәзрәт?» «Без дә шулай, искечә». «Соң калага нинди йомыш белән килгән идегез?» «Мин зур йомыш белән килгән идем, бай. Патшага прошение бирергә дип». «Ни турыда?» «Халык санын алу дигән бер бәлә чыкты бит әле. Безнең халык шуннан курка. Урысның бер хәйләседер, көчләп чукындырыр өчен кирәктер дип уйлыйлар». «Мин ул чуалышларны, түрә үтерүләрне, утар талауларны ишеткән идем. Урынсыз куркулар ул. Урыс безне көчләп чукындырырга теләсә, саныбызны белми дип уйлыйсызмыни? Әнә керәшеннәрнең санын алып нитеп тормыйлар бит. Дин изгеләр фатихасында саклана ул. Мужик сәнәгенә калсаң, бер нәрсәдә тоҗырып булмый. Юк эш артыннан йөрисең икән». «Ил кушкач килгән идем инде, бай. Баш тартып булмый ахры». «Соң әле ул турыда берәр кешене күргәнең бармы?» «Юк әле. Насыйп булса иртәгә инде», – диде карый. «Син бу турыда Гәрәй морзаны күр. Ул безнең бердән-бер мөселман адвокатыбыз». Төн булып беткән иде инде. Бай хәерле кичләр теләп арбасы белән тәгәрәде. Карый белән мулла ястү намазын укып алдылар. Табын әзерләнде, аш килде. Бу юлы ашны табак белән түгел, бәлки аерым тәлинкәләргә салып, һәр ике кунак өчен аерым-аерым китерделәр. Көндезге мәҗлестә ач калган мулла өлеше күбрәк булып, карыйга дигәне азрак китерелә иде. Теге мулла үзенә китерелгән өлешне ашап бетереп барса да, карыйның тамагы тук булганлыктан, ул ашның һәр төрлесеннән аз-аз гына ашамакчы булып карады. Бер кабарлык та урыным юк дип, үзен кыстамаска үтенде. Ләкин аларны сыйлар өчен куелган хезмәтче ирек бирмәде. Ул тәлинкәләр тәмам бушамыйча торып, алдан да алмады, нәүбәттәге икенче ашны да китермәде. «Беткәнче ашарга, хәзрәт, байның кушуы шулай. Сүзен тыңламасак, һәммәбезне дә кыйнатып чыгарыр», – диде. Көндезге тәҗрибә буенча бу сүзнең дөреслеге билгеле иде. Шуның өчен дә Әкрәм карый Мортаза бай йортыннан кыйналып чыгу ихтималын күз алдына китереп, тамагы тук булуга карамастан, алдына килгән ашны ашады. Үрдәк төсле йотлыга какала эченә тутыра барды. Бу ашларны пешергән асрау я үзе туздан яралгандыр, яки авызына бияләй кигәндер. Тозны бик мул кундырган икән, диде әлеге мулла. Карый да: «Бигрәк юмарт яудырган икән шул», – дип куйды. Чынлап та,
Ашлар җете тозлы булып, бай кушуы буенча юри шулай пешерелгән иде. Ашлар ашалып беткәч, табын җыйналды. Мулла белән карый, хәтфә келәм җәелгән идәндә кырын ятып, терсәкләре белән мамык мендәрләргә таянган килеш, каурый каләм белән тешләрен казыйлар иде. Алар шулай чәй әзерләнгәнне көтеп ятканда, әлеге хезмәтче кереп, йокы урыннары җәйде һәм «Йомышыгыз булса, әнә шул төймәне басарсыз», дип, дивардагы звонок кнопкасын күрсәтте дә, хәерле кич һәм тыныч йокы теләп чыгып китте. Кунаклар әсәрешеп бер-берсенә карашып калдылар. Аларның эчәселәре килеп, сусыннары көчәйгәнлектән, Мортаза байның болай чәй эчермичә йоклатуын һич көтмиләр иде. «Эчәсе килер бит, хәзрәт», – диде карый. Теге мулла: «Килмәгән кайда ул, шундый тозлы аштан соң», – диде дә бүлмәдән чыгып китте. Һәм бераз торып кергәч: «Әбрәкәй комганында да бер тамчы су калмаган», – диде. Ирексездән чишенеп яттылар. Ләкин күзләргә йокы кермәде. Авыз, тамаклар кипте. Яңак, аңкаулар чатнады, телләр әйләнмәс булды. Тын алу читенләште. Байтак вакыт шулай азапланып яткач, мулла торып баягы хезмәтче күрсәткән төймәне барып баскан иде, ак күлмәк ыштанлы, ялан аяклы, көч-хәл белән генә аягына басып торган исерек төсле, йокылы уяулы бер малай килде. «Кайда, улым, без бик сусадык, эчәсебез килә. Асрауларның берәрсенә әйтче. Ничек кенә итеп булса да безгә чәй әзерләп бирә күрсен, савап булыр», – диде мулла. «Асраулар барысы да йоклый. Бай һич кемне уятмаска кушты». «Алай булса, берәр чүмеч салкын су табып китерә күр, улым», – диде карый. «Фанталдан су килми. Һичбер җирдә бер тамчы су юк». «Алай булса, үзең самавар куеп бир. Су булмагач, мин аны нәрсә белән куйым?» Мортаза бай бөтен өйнең су күпшәләрен юри бикләтеп куйганлыктан, бөтен өйдә бер тамчы су табарга мөмкин түгел иде. Кунаклар тагын ятып карадылар, тагын йоклый алмадылар, сусау газабы тагын да көчәйде. Мулла торып, төймәне тагын басты. Тагын әлеге малай килде. «Улым, һич булмаганда бераз кар кертеп бир», – дип ялындылар. «Ишекләр барысы да бикле, ачкычлары байның үзендә», – диде малай. Кунак мулла аның сүзенә ышанмады. Малайны җитәкләп тикшерергә китте. Ләкин ишекләр, малай әйткәнчә, һәммәсе дә бикле, ачкычлары алынган иде. Караңгы коридорда бәрелә-сугыла капшап йөргәндә, эчке бүлмәләрнең берсеннән байның: «Кем йөр янда җиде төн уртасында?» – дип шәрелдәгән тавышы ишетелде. Малай мулланы җәһәтләтеп җитәкләп китерде дә, үз бүлмәләренең ишеген ачып, аркасыннан этәреп кертеп җибәрде, үзе күздән югалды. Кунаклар кунак түгел, бәлки шундый кыланышлар белән генә юанып, шундый юанычлар аркасында гына үз байлыгының игелеген күрүче имгәк татар бае кулында тоткан иделәр. Ни хәл итмәк кирәк? Капкынга берләккәч, таң атканчы түзәргә туры килә иде. Ничек чыдаганнарын үзләре генә белсәләр дә түзделәр. Төн буе зур тәрәзә аркылы көмештәй нур чәчеп торган моңлы ай әллә кая китеп югалды. Серле төн бушлыгында ялтыраган йолдызлар тагын да сирәкләнде. Көнчыгыш яктан таң яктысы сызылып китеп, кунакларны шатландырды. Тик кичәге хезмәтче бүлмәгә кереп: «Әйдәгез, кунаклар, мунча әзер», – дигәч, алар тагын аптыраштылар. «Безнең эчәсебез килә, мунча кирәкми», – дигән сүзгә хезмәтче бик ныклы рәвештә генә: «Чәй мунчадан соң, байның кушуы шулай», – дип җавап бирде. «Күрәсе газапларыбыз әле бетмәгән чамасы», – дип уйлап алдылар да чакырган җиргә киттеләр. Мунчага кергәч тә, алар зур имән кисмәк белән торган суга сулыгып карадылар. Хезмәтче: «Бу суны эчәргә ярамый, кеше үтерә торган дару салынган», – диде. Су торбасының кранын борып карасалар, аннан да су акмады. Аның суы да әллә кайдагы бер боргычы аркылы туктатылган. Кисмәктәге су исә кунаклар өчен атап әзерләнгән булып, аннан әптик исе аңкып тора иде. Кунаклар гәүдәләрен, саннарын кузгата алмадылар. Тәмам хәлдән таеп алҗыган, йөдәгән кыяфәт белән ярылган иреннәрен коргаксыган коры телләре белән ялманып, тик утыра бирделәр. Икесен ике хезмәтче чишендерде, үзләренә дә, кунакларга да изар бәйләделәр.
Мунча артык кызу ягылган, тәнне пешерерлек итеп пар салынган иде. Кунакларны җитәкләп ләүкәгә менгезделәр дә, киң һәм иркен ләүкәнең ике башына икесен яткызып, электән пешекләп әзерләнгән каен себеркесенең яфраклары коелып беткәнче чабындырдылар. Нәрсә генә әйтсәләр дә, хезмәтчеләрдән байның кушуы шулайдан башка җавап булмагач, кунаклар һичбер нәрсәгә карышмыйча, әйткәнгә риза булып, язмышлары алдында баш өйдән башкача чаралары калмаган иде. Мунча кертү бөтен шартлары белән үтәлгәч, тәмам хәлдән таеп, аякларын атлый алмас дәрәҗәгә җиткән тоткын кунакларны җитәкләп чыгарып, култыклап югары менгезеп, төн уздырган урыннарына яткырдылар. Аларның тыннары кысыла, йөрәкләре чит кеше колагына ишетелерлек булып тибә иде. Берәр стакан гына әллә нинди чымырдап, күбекләнеп торган су эчерделәр. Ләкин аның белән сусын басылмады. Бәлки көчәйде генә. Бераз ятып, йөрәк кагуы азрак басылган төсле булгач, аларны бүлмәгә чәй эчәргә чакырдылар. Мортаза бай үзе шул бүлмәдә арбасында утыра иде инде. Ул кунакларга әллә нинди сөальләр биреп йөдәтә башлады. Теге мескен тоткыннар аның сүзләрен ишетмиләр, аңламыйлар. Куркудан гына биргән җаваплары да керәле чыгалы гына. Аларның азапланулары ачыграк сизелгән саен, байның кәефе килә, хозурланып, ямьсез тешләрен ыржайтып елмая көлә иде. Табынга тилмереп көтелгән чәй урынына кайнар пәрәмәч килде. Кунакларны тагын ирексезләп, көчле-көчле кыстадылар. Теләмәсәләр дә алар куркудан ашарга мәҗбүрләр. Телләрен әйләндерә алмасалар да, тешләре чәйнәргә теләмәсә дә, авызларына капкан кисәкләрен азаплана, муеннарын үрдәк кебек алга сузынкырап, какала-какала йотарга тиешләр иде. Менә дөньядагы бөтен нәрсәләрдән дә сөекле күренгән самавар килде. Чынаякларга коелган кайнар чәйне өреп, авызларын, йөрәкләрен пешереп, йотлыга-йотлыга эчәргә керештеләр. Чынаяклар бер-бер артлы тутырылып, тулган берсе эчелә торды. Эчкән саен сусын көчәйгәнә барды, бер дә басылган төсле тоелмады. Зур-зур самаварлар берничә кат алмаштырылды, битләрдән бөрчек-бөрчек тир акты. Берничә сөлге сыгарлык булып суланды, берничә кат әбрәкәйгә дә барып килергә туры килде, кергәч тагын эчелде, тагын чыгылды. Авыз тиреләре уелып бетеп, тәм сизмәс булдылар. Байның кәефе тамам җирендә иде. Ул бүген үзенең әллә кайчаннан бирле таба алмаган зәвыкларын тапты. Кунакларның түземе чынлап та ис китмәслек түгел иде. Бу мыскыллауларга тиешле бәясен түләп, бу түземне кирәгенчә бүләкләп, рәхмәт әйтеп ризалатырга туры килде. Мортаза бай кунакларга унар сум акча, берәр киемлек, остабикәләренә берәр күлмәклек һәм берәр кадак яхшы чәй бүләк итте. Балык промыслысында салыначак мәчет өчен 50 сум яудырды. Кунаклар малга бәрәкәт, җанга саулык теләп исәнләшкәч чыгып киттеләр. Мулла Әхмәт байга юнәлде. Әкрәм карый Гәрәй морзаны эзләп, булакның аргы ягына карап юл тотты. Идел-Урал өлкәсендәге бөтен татар авыллары кан эчендә йөзгәндә, мәгъмур авыллар тупка тотылып, җир белән тигезләнгәндә, каһәрләнеп, изелгән һәм таланган татар мужиге үзенең бу хәленнән котылыр өчен суга батучының саламга ябышуы төсле чараларга ябышып азапланганда, милләтнең өске катлавы, мишчән буржуалар, байлар, морзалар һәм муллалар әнә шундый эшләр белән шөгыльләнеп вакыт уздыралар иде. Дүртенче бүлек. Күктән ябалак-ябалак кар ява. Тоташ аппак юрган ябынган урамда һәрбер узган барганның аермачык булып аяк эзләре тезелеп кала.
Печән базарына якынлашкан саен эзләр күбәя, ишәя, һәм базарның халык кайнап торган үзәгендә инде кар япмасы меңләгән кешенең аяк астында тапталып изелеп, ниндидер сыек боламыкка әверелгән. Базарга печән, салам, утын, күмер, чабата, себерке шикелле әйберләр һәм ит-май, кышкырт шикелле азык-төлек сатарга килүчеләр эшләрен бетереп, инде таралыша башлаганнар. Кая карама анда, ак-кар өстен чуарлап, һәр тарафка йыландай борылып-сарылып, чана эзләре сузылып киткән. Әкрәм карый печән базары урамындагы таш йорт янына килеп җитте дә туктап калды. Ачык капка аша зур, иркен ишек алдында иләнәсе чи тире өемнәре һәм алар артында түрдәрәк чикрәеп утырган кечкенә генә тагын бер агач йорт күзгә чалынды. «Аит бай йорты шушы буламы?» – дип сорады карый каравылчы карттан. «Шушысын шушы, тик Аит бай өйдә юк шул. Син соңгарак калгансың, энем. Закат өләшү бетте инде. Икенче елга килерсең. Миңа бай үзе дә, закаты да кирәкми. Мин Сукыр Каюм дигән бер әдәм янына килгән идем. Әйтегез әле, ул шушы йортта торамы?» «Баштук шулай диләр аны. Каюм хәлфә әнә тегесендә тора», – диде каравылчы карт һәм ишегалды түрендәге әлеге кечкенә агач өйгә таба төртеп күрсәтте. Әкрәм карый салмак адымнар белән өйгә таба атлады. Каравылчы карт күз карашы белән аны озата калып, күңеленнән генә: «Бу мулла мәзин халкы бигрәк кибәк башлый инде. Кунак та мәҗлес кенә булсын», – дип уйлады. Карый булдыр баскычының пычрак басмалары буйлап югары күтәрелде дә, биксез ишекне төртеп ачып, кечкенә бер бүлмәгә керде. Бүлмә җыештырылмаган, аның эчендә тәртипсезлек хөкем сөрә иде. Күптәннән акшарланмаган һәм ниндидер билге тамгалар белән сызгаланып чуарланган корымлы мич алдында идәндә бер кочак утын өеме, бәләкәй генә өстәл өстенә искереп, күгәреп күкселләнгән иске самавыр менеп утырган. Кара төстәге подноста юылмаган савыт-саба, ашамлык калдыклары тутырылган тәлинкәләр һәм китек борынлы чәйнек күренә. Булар һәммәсе дә өстән кирле тастымал белән каплаштырып куелган иде. Өстәл янында башына каешланып беткән түбәтәй һәм җите зәңгәр төстәге күлмәк өстеннән җиңсез кара казаки кигән табак битле, пычык борынлы үсмер малай утыра. Аның бөтен килеш-килбәтендә әйләнә-тирәдәге һәммә нәрсәгә исе китмәвен белгертеп торган бер битарафлык чагылып, энҗе кебек ап-ак тигез тешләре белән корымга буялган кара кучкыл йөзендәге утлы күмер шикелле җемелдәгән елтыр күзләре генә бу беренче тәэсирне бераз йомшарткандай була иде. Әкрәм карый малайның бөтенләй игътибар итмәвен күреп, түргәрәк узды да, янтыктагы бер ишекне ачып, эчке бүлмәгә күз төшерде. Алгы бүлмәдәге кебек, монда да шундый ук тәртипсезлек хөкем сөрә иде. Хуҗаның үз өен җыештыру, тәртипкә салу турында бер дә кайгыртмаганлыгы әллә каян күренеп тора иде. Тәрәзә янында өч аяклы зур иске язу өстәле тора. Аның дүртенче аягы берсе өстенә берсе өелгән китаплар тавыннан гыйбарәт иде. Кая карама анда өстәл өстендә дә, астында да, идәндә дә кәгазьләр, кулъязмалар, китаплар аунап ята. Шунда ук стенада бер-берсенә янәшә календар, термометр һәм бер кием чабата эленгән. Янтыктагы ачык ишектән җыелмаган урын-җир күренә. Каршы як стена буендагы искергән, сүрүләренә кадәр сизрәп йыртылып беткән шыксыз диванда киң, озын, ак күлмәгенең изүен бугазы астыннан ук тасма белән тарттырып бәйләп, буйлы, җиңсез казакиен иң башына салган, озынча йөзле, шалара башлаган сирәк сакаллы, бер күзенә ак төшкән олы яшьләрдәге кеше ялан аякларын бөкләп утырган да, бик тырышып, камыш каләмен очлап азаплана иде. Әкрәм карый килеп кергән бу кечкенә куыш алачык яңа татар әдәбиятенә, әдәби теленнән нигез ташлары салучы, аның тарихыннан, көн күреше этнографиясеннән иксез-чиксез кыйммәтле мәгълүматлар җыйнап, гыйльми әсәрләр бастырып чыгаручы мәгърифәтче галим яшәгән йорт булып, бүлмәдәге йыртык диванда камыш каләмен очлап утыручы әлеге кеше исә шул галимнең үзе,
халык телендә Сукыр Каюм дип аталып йөртелгән мәшһүр Каюм Насыйри иде. Ишек авызында кинәт калкып чыккан карый гәүдәсен күреп, хуҗа кеше әз генә дә гаҗәпсенмәде. Киресенчә, күптәнге танышын очраткан бер кешедәй ягымлы чырай белән: «Әйдәгез, хәзрәт, түргә узыгыз. Эшемне бетергәнче бераз утырып ял итегез», – дип кунагына урын күрсәтте. Ул арада кемдер ишек шакыды. Һәм бүлмәгә йөгерә-чаба әлеге җете зәңгәр күлмәкле, пычык борынлы малай атылып керде. «Мулла абзый, сиңа анда кунаклар килгән. Бер урыс белән бер марҗа. Сине күрергә телиләр. Үзләре безнеңчә сөйләшәләр кебек, тик аңлап кына булмый. Сүзләрне ничектер кызык итеп әйтәләр. Сиңа менә шушы кәгазьләрне бирергә куштылар», – диде ул авызын ерып, һәм Каюм ага кулына 2 визит карточкасы тоттырды. Карточкаларның берсенә латин хәрефләре белән Җәүдәт бәй дип, икенчесенә Гөлнар ханым дип язылган иде. Җәүдәт бәй белән Гөлнар ханым мәшһүр төрек әдипләреннән булып, хәзер алар Россия буенча сәяхәттә йөриләр һәм Казан аша үтешли Төркиядә Шимали төрекләр дип атап йөртелгән Идел буе татарларының күренекле әдәмнәре белән очрашып, үзара бераз фикер алышып китәргә теләгәннәр иде. Әммә татар дөньясының мәдәни үзәге саналган Казанда да алар үз уй-хисләрен, омтылышларын уртаклашырдай кеше очрата алмадылар. Аларның Каюм Насыйрига килүләре шушы максатны күздә тотып эшләнгән нәүбәттәге визитларыннан берсе иде. Каюм ага читекләрен киеп, ыштан балакларын читек кунычына кыстырды да: «Бар, әйт алайса, керсеннәр», – диде. Ишектән беренче булып Гөлнар ханым керде. Озын зифа буйлы, алсу иреннәре арасыннан инҗидәй тигез ак тешләре ялтырап торган нәфис йөзле бер хатын иде ул. Аның артыннан Җәүдәт бәй дә күренде. Анысы сакалын кырып, озын кара мыек җибәргән зирәк күз карашлы кеше иде. Бүлмә эченә шундук тәмле хушбуй исе таралды. Булар европача гыйлем тәрбия алган, купшы киемле, сабыр нәфис хәрәкәтле, чын мәгънәсендә зыялы кешеләр булып, аларның төс кыяфәтләре бүлмә эчендәге шыксызлык, тәртипсезлек белән һич ничек тә ярашырлык түгел иде. Каюм ага үзенең һәм торак бүлмәсенең кунакларга ничегрәк тәэсир итүен яхшы сизенсә дә, аптырап калмады. Исәнләшеп, аларга урын тәкъдим итте. Кунаклар пөхтә киемнәре пычранудан яки берәр нәрсәгә эләгеп йөртүлүдән курыккандай, шикләнеп, сакланып кына урындыкларга чүктеләр. Беренче татар мәгърифәтчесенең кыяфәте Истанбул сәяхәтчеләрен чын-чыннан да таң калдырган иде. Аларның күз карашларында монда килүләре өчен ачыктан-ачык үкенгәнлек галәмәте чагыла иде. Ялыктыргыч бу тынлыкны Җәүдәт бәй беренче булып бозды. «Сез җәнәбе галиләргә ихтирамымызны әйләдекемез илә без бик шатмыз. Вакытсыз килгән улсак, гафу итеңез, әфәнде», – диде ул. Каюм ага аларга рәхмәт әйтеп, үзенең килеш-килбәте өчен гафу үтенде. Әкренләп әңгәмә башланды. Кунаклар Каюм аганың гыйльми эшләре, язылган һәм язылачак әсәрләре турында сораштырдылар. Галим бу сорауларга кыска гына җавап бирә барды. Ахырда кунаклар шушы очрашуның истәлеге итеп хуҗадан берәр фоторәсем бирүен үтенделәр. «Рәсемгә төшкәнем булмаганлыктан үтенечегезне үти алмыйм. Гомумән, рәсемгә төшүне буш һәм кирәкмәс эш дип саныйм», – диде Каюм ага. Әкрәм карый әңгәмәгә катышмады. Истанбул кунакларын күзәткәләп, үз алдына уйланып утырды. «Прошение турында булар белән киңәшеп карасаң, ничек булыр икән?» – дип уйлады ул. Сорарга иде, патша түрәләренең безгә күрсәткән гаделсезлекләрен хәлифә хәзрәтләре белә микән? Ишек яңагына сөялеп, тырыша-тырыша борынын казып торган теге малай да күзен алмый кунакларны күзәтә иде. Инәсеннән җебенә кадәр бөтенесен җентекләп тикшереп торган бу күз карашлары, озын күлмәге астыннан очкыры асылынып торган хуҗа кешенең килбәтсез кыяфәте, булар һәммәсе дә Истанбул кунакларын соң дәрәҗәдә аптырашта калдырган иде. Шуңа күрә тагын бераз сөйләшеп, сүз беткән сыман тыелгач, алар ачыктан-ачык бер канәгатьләнү белән яңа татар мәдәниятенең учагы булган бу йорттан тизрәк чыгып китәргә ашыктылар. Каюм ага кунакларны ачык йөз белән узатып калды. Бара алар күздән югалгач кына, Казанны алар Париж дип уйлыйлар ахрысы. Үзләре монда торып эшләп карасалар иде,
Белерләр иде татар халкына хезмәт итүнең нәрсә икәнен дип, эченә җыелган ачуын әйтеп салды. Тынычланып, элеккеге халәтенә кайткач, сүзне ул Әкрәм карыйның үзенә күчерде. Аның эше кәсебе белән кызыксынды, шәһәрдәге йомышы турында сорашты. Әкрәм карый аңа авылда булган фаҗигале хәлләрнең һәммәсен яшермичә сөйләп бирде һәм сүзенең азагында «Миңа сине һәммә түрәләр белән якын таныш икән дип әйттеләр» дип өстәде. Каюм ага яңадан ачуы кабарып, күңеленнән генә «Кызык та инде бу кешеләр, ни кырмакчы булалардыр ул түрәләр белән» дип уйлап куйды. Ә карыйның үзенә «Мин сиңа нинди киңәш бирә алыйм? Киңәш бирергә адвокат түгел бит мин» дип җавап бирде. «Миңа сине түрәләр белән дус дип сөйләгәннәр иде», диде Әкрәм карый, һаман да үз сүзен куәтләп. «Губернатор яисә жандармнар миңа дус кешеләр дип уйлыйсыңмы әллә? Ялгышасың, тәкъсир. Андый адәмнәр белән танышлыгым юк минем. Мин гөләмә дөньясындагы кешеләр белән генә таныш. Бу танышлыкта миңа алардан үзем белмәгән нәрсәләрне өйрәнү өчен генә кирәк». Каюм аганың мондый җавабы Әкрәм карыйга бик сәер тоелды. Аның уенча, урыс кешеләре гөләмә була алмыйлар иде. Урыс кешеләре гөләмә була алмыйлар иде. Галим булгач, нигә алар кәфир динендә калганнар, мөселманлыкка күчмәгәннәр, дип гаҗәпләнде ул. Шулай да ул үзенең бу уен кычкырып әйтергә кыймады. Аның урынына Каюм агага яңа сорау белән мөрәҗәгать итте. «Син ничек уйлыйсың, Меллә Каюм? Патшага язган прошениебезнең файдасы булыр микән? Ул хакта син адвокат белән сөйләшеп кара. Үзем дә барырга ниятләп тора идем. Миңа Гәрәй морзаны күрергә киңәш иттеләр. Бик әйбәт мөселман адвокаты имеш. Урыс адвокатына бару мәслихәтрәк булыр иде. Урысчаны белмим шул мин, Меллә Каюм. Бөтен бәләдә шунда инде, тәкъсир. Урысчаны белмәүдә. Ә кем урыс телен өйрәнүгә теше тырнагы белән каршы тора? Сез үзегез бит». Карый дәшми калуны артыграк күрде. «Менә шулай, тәкъсир. Ошбу эштә мин сиңа ярдәм итә алмыйм», дип дәвам итте Каюм ага. «Шулай да монда килгәнсең икән инде. Сиңа берничә сөаль бирергә рөхсәт ит. Кем белә, бәлки, җавапларыңның миңа файдасы тияр. Әйт әле, сезнең авылда кияүгә чыгасы кызны ничек киендерәләр? Аннан соң бәлки син берәр төрле яңа бәет, җыру яки риваять беләсеңдер?» Әкрәм карый гаҗәпләнүдән тораташтай катты да калды. Урыс патшасын ислам диненә күчкән дисәләр, ул мөгаен бу хәтле шаккатмаган, гаҗәпләнмәгән булыр иде. Ничек җөрьәт итә ул? Әкрәм карыйга, Бохараи шәрифтә белем алып кайткан мәшһүр Мөбин ахун улына, Коръән хафизга, күндәм юаш табигатьле хәлфәгә ниндидер туй йолалары турында сөйләргә. Аннан да бигрәк кычкырып бәйт әйтергә, җыру җырларга кушсыннар имеш. Карый тәмам хурланды. Каюм аганың әллә көләргә теләвеме бу? Шул чакны аның башына бер уй килде. «Сукыр Каюм дигәннәре мөгаен акылын җуйгандыр. Башкача булмас», диде ул үзенә үзе. Һәм бу уеннан шундук тынычланып калды. «Ярар, кадерле вакытыңны алганым өчен мине гафу ит инде, Меллә Каюм. Кәрим ахун барып киңәшеп кайт дигәч кенә килүем иде. Ул сине әлеге прошение турысында ярдәм итми калмас дигән иде. Хәзер күрәм, сине юкка гына борчыганмын икән», дип, карый да бу сәер һәм аңлаешсыз кешенең йортыннан тизрәк чыгып китү ягын карады. Ә урамда инде язның беренче билгеләре сизелә иде. Кар япмасы саргаеп, көпшәкләнеп, юкара төшкән, юлның кайбер сикәлтәле урыннарында бөтенләй эреп, чүп-чар һәм пычрак арасыннан шәрә урам ташлары да калкып чыккан иде. Күренеп тора, тиздән кояш, язның кайнар кояшы киләчәк. Кар һәм чүп-чар катламы нинди генә булмасын, ул кышның барлык юшкыннарын кырып, себереп ташлаячак. Юлларны, кырларны киптерәчәк һәм җир карыныннан яшел табигатьнең яңа үсентеләрен шыттырып чыгарачак. Табигатьтәге кебек, татар халкы тормышында да бу үсентеләр инде шытып чыга башлаган. Һәм аларны хәзер югарыга таба үсүдән, үрләүдән бернинди Әкрәм карыйлар да, бернинди караңгылык, наданлык көчләре дә туктатып кала алмаячак иде.
Мәхмүд Галәү. Мөхаҗирләр. Бишенче бүлек. Ишек тавышсыз гына ачылды да, бүлмәгә көмеш поднос күтәреп, көяз, кыйланчык хәрәкәтле асрау кыз керде. Буы бөркелеп торган бер чокыр кайнар какао һәм тәлинкәгә өелгән вак, йомшак печеньеларны подносы белән йокы бүлмәсендәге төнге өстәл өстенә тавышсыз гына китереп куйгач, тәрәзә янына килеп, тыгыз ефәк пәрдәләрне як-якка шудырып, шторларны күтәрде. 45 яшьләрдәге Гәрәй морза урын өстендә, күзләрен ачкан килеш, үткән төндә башыннан кичкән хәлләрне хәтергә төшереп ята иде. Аның йокыдан соң бераз шешенгән, таушалган йөзенә ризасызлык галәмәте чыккан. Узган төнне ул карта уенында зур сумма тоттырган иде. Хәер, табигатенә хас җилбәзәклек, гамьсезлек аңа бу юлы да кайгылы уйларга тирән батырга ирек бирмәде. Йокы бүлмәсенең күркәмлеге, какаоның дәртләндергеч хуш исе аңгардагы рухи күтәренкелекне яңадан тергезде. Һәм ул аш өеннән хуҗасына кырыну өчен кайнар су күтәреп кабат кергән асрау кыз белән җиңелчә генә шаярткалап та алды. Гәрәй морза какаоны эчеп, караватыннан тиз генә сикереп төште дә, иңбашына халатын элеп, көзге янына килде һәм үзенең тулып, кабарып торган йөзен бик җентекләп көзгедән карарга кереште. Ул бик борынгы нәселдән чыккан морза булып, җир, су, утарлар биләп тора һәм бөтен тирә-як төбәкләрдә бердән-бер татар адвокаты булып санала иде. Дөрес, адвокатлык сәләте зурдан түгел иде аның. Ләкин байлар даирәсендә үз кеше булып саналганлыктан, аны шәһәрнең иң мөхтәбәр йортларында да бик теләп кабул итәләр. Һәм эше буенча берәр уңайсыз хәлгә калган очракларында адвокат дуслары ничек кенә булса да аны бәладән йолып калырга тырышалар иде. Еш кына ул үзенә тапшырылган эшне алдан ныклап өйрәнмичә, уңай якка хәл ителергә тиешлеге көн кебек ачык дәгъваларны оттырып куйгалы иде. Кайчакта исә эшне шулкадәр бутап ташлый ки, бу буталчыктан чыгу һәм дус адвокатны көлкеле хәлдән коткару өчен андый чакта судьяларга Россия империясенең шундый ук буталчык законнары арасыннан кирәкле параграфны эзләп көн-төн казынырга туры килә иде. Бары татар клиентурасы арасында гына аның адвокатлык абруе әле бераз саклана иде. Шәһәрнең бай йортларында кунак булып, кәеф сафа кылып йөрүне яратучы Гәрәй морзаның тагын бер мавыга торган нәрсәсе бар. Ул карта уены. Картада ул зурдан кубып, бөтен җаны-тәне белән бирелеп уйный һәм уен кагыйдәләрен тиешенчә үтәүне намус эше итеп саный иде. Дворяннар клубына күңел ачарга йөрүче суд әгъзалары уен вакытында һәрвакыт Гәрәй морзага партнер булырга тырышалар. Һәм аның уйнау усталыгын югары бәяләп, шуның бәрабәренә судтагы кайбер вак-төяк эшләрне дә ул теләгәнчә хәл итеп куйгалыйлар иде. Әйе, карта уйнау гыйлемен бик нык үзләштергән иде Гәрәй морза. Шуңа да карамастан еш кына аның көймәсе дә комга терәлә. Җир судан даими килеп торган шактый зур сума һәм клиентлардан кергән гонорар акчасы бер кич эчендә ничектер үзенә дә сизелмәстән яшел постау җәелгән карта өстәле өстеннән күз ачып йомганчы партнерлары кесәсенә күчә. Андый чакларда Гәрәй морза өйгә бик кәефсез, күңеле тамам төшкән хәлдә кайтып керә. Көндәлек чыгымнар эчендә акчасы калмаган хатыны, билгеле инде, тавыш куптара, Гәрәй морзага күз яшьләре белән кычкырына, җикеренә дә башы авыртып түшәккә егыла. Икенче көнне дә шулай хасталанып ята. Хәер, ара-тирә булып алган шушы җанҗалларны исәпләмәгәндә, Гәрәй морзага хатыныннан зарланырлык бүтән сәбәп юк. Алар һәрберсе йортның үзенә дигән яртысында аерым яшиләр. Һәм берсе икенчесенә беркадәр шәхси ирек бирә иде. Көзге каршысына басып, үзенең килеш-килбәтен җентекләп тикшергәннән соң, Гәрәй морза кырынырга тотынды. Ә күңел төбендә кичәге төннең ачы хатирәләре әле һаман да сүрелмәгән иде. Дүртлеккә җиткәч туктарга кирәк булган миңа. Теге червине алгач, банктагы акча икеләтә арткан булыр иде. Ул чакта нәүбәттәге картада миңа эләгәчәк иде.
дип уйланды ул. Аның уйларын ишектән кергән асрау кыз бүлде. Гәрәй әфәнде, анда сезне ниндидер бер кеше сорый. Мулла бугай. Гәрәй морзаны бу хәбәр шундук җанландырып җибәрде. Килүче кеше клиент мазар булса, Гәрәй морзага вак-төяк чыгымнар өчен бераз акча эшләп алырга җай чыга дигән сүз иде бу. Шуңа күрә ул кырынуыннан бүленмичә генә көр тавыш белән: «Приемныйга керсен дә көтеп торсын», – диде. Гәрәй морза мәшһүр опереттадагы җыр көенә сызгырынгалап, кырынып, чистарынып бетте дә, чигә яңакларын хушбуйлап, мыегына фиксатуар сөртеп, очларын югарыга таба тырпайтыбрак бетереп куйды. Аннары чәчен рәткә китерергә тотынды. Ахырда халатын салып, бик пөхтәләп үтүкләнгән күлмәк чалбарын, лаклы ботинкаларын, фрагын киде һәм көзге каршында тагын бераз көязләнеп, ыспайланып торгач, үз-үзеннән канәгать бер кыяфәт белән күрше бүлмәгә, үзенең кабинетына узды. Анда кергәч, ул иң элек бүлмәдәге әйберләргә күз йөртеп чыкты. Өстәл өстендә яткан сигара тартмасын һәм мөселман әһленә гөнаһлы күренердәй башка нәрсәләрнең һәммәсен дә тиз генә ераккарак җыештырып куйды. Шуннан соң модалы фрагы өстеннән чуар бизәкле татар чапаны киеп, җиткән чәчләрен инҗеле бохар түбәтәе астына яшереп, бүлмә өчен тагын бер мәртәбә җентекле күз карашы аша үткәзде дә, мөселманлыгы абруена тап төшерердәй бүтән һичбер нәрсә күренмәвенә тәмам ышанып җиткәч кенә, горуранә атлап ишеккә юнәлде һәм: «Әйдәгез, хәзрәт, рәхим итегез», – диде. Бүлмәгә Әкрәм карый килеп керде. Ул Гәрәй морзаны моңарчы да сирәк-мирәк күргәләгән башка татар морзалары кыяфәтендәрәк бер кеше итеп, ягъни озын буйлы, чандыр гәүдәле, сынына ятып ябышып торган формалы мундир кигән, күкрәгенә орден-медальләр таккан, чаларган салынкы кашлары астыннан ис китмәүчән кыяфәт, битарафлык белән карап торган нурсыз күзле бер кешедер дип күз алдына китергән иде. Ләкин чынлыкта киресенчә булып чыкты. Гәрәй морзаның мәхәббәт килеш-килбәте, үз-үзен ихтирамлы тотуы, ягымлы мөгамәләсе карыйны тәмам аптырашта калдырды. Шул ук вакытта аның күңелендә сөенечле бер өмет чаткысы да ялтырап кабынды. Мондый мәхәббәтле, ихтирамлы кеше булгач, аның патша хәзрәтләренә дә сүзе үтә торгандыр, дип уйлап алды ул. Менә күр дә тор, халык санын алуны туктаттыру турында патшаны күндереп тә куяр әле ул. Ул чакта инде беркем дә Әкрәм карыйны ил йомышын үтәмәде дип әйтә алмас. Карый белән ике куллап күрешкәч, Гәрәй морза әвәлгечә кунакчыл чырай белән аңа ялтырап торган күн тышлы йомшак кәнәфидән урын күрсәтте. Һәм үзе дә шундый ук кәнәфиләрнең берсенә утырды. Дуга кылынды, исәнлек-саулык сорашылды. Шуннан соң гына сүз дөнья хәлләренә күчте. Һәм морза карыйдан кайсы авылдан килүе, ни өчен килүе һәм авылдагы тормыш шартлары турында сораштыра башлады. Әкрәм карый морзаның барлык сорауларына мөмкин кадәр тулы җавап бирергә тырышты. Авылдагы чуалышлар турында озаклап сөйләгәннән соң, менә ил кушкач патша хәзрәтләренә прошение бирү өчен калага килгән идем әле, дип сүзен тәмамлады. Дин законнарын охранять итү анысы яхшы эш, хәзрәт, дип җавап бирде морза, рус сүзләрен кыстыргалап. Только сез анда бераз арттырып җибәргәнсез бугай. Бунт күтәрүләр, түрә үтерүләр, утар яндырулар булар разве чын мөселман кешесенә ярый торган эш? Юк, безнең ислам дине буларны эшләргә кушмый. Бик зур гөнаһлы булгансыз, хәзрәт. Әйтәсе генә бармы инде, морза әфәнде? Бик яман эш кылдык, үзебез дә күрәбез. Томана мужик вәсвәсәсе булды. Хәзер менә шуның шаукымыннан ничек котылырга белмибез. Халыкның бердән-бер ышанычы прошениедә. Шуны патша хәзрәтләренә ирештерүдә безгә ярдәм итсәгез иде, морза әфәнде. Мәсәлә, алай дингә кагылгач, мин ярдәм итми булдыра алмыйм, хәзрәт. Прошение үзегез беләнме? Диде Гәрәй морза. Әкрәм карый ашыга кабалана бишмәтенең эчке кесәсенә тыгылды да, дүрткә бөкләнеп төрелгән кызыл яулык эчендәге кәгазьләр арасыннан иң таушалганрак берсен, имзалар урынына билге тамгалар белән чуарланып беткән әлеге прошениены алып, морзага сузды.
Гәрәй морза татарча укый яза белми иде. Шуңа күрә ул прошение язылган кәгазьне кулында бераз әйләндергәләп торды да: «Бу прошениенең русча переводын ясатырга кирәк булыр», – диде. «Аннан үземнең исемнән дә прошение язу зыян итмәс. Ә сез аларның икәвесен дә губернаторга илтеп бирерсез». Әкрәм карый курка калды. «Ни өчен губернаторга?» – диде ул. «Шулай итмичә ярамый», – дип җавап бирде морза. «Прошение ише рәсми кәгазьләр императорга губернатор аша гына җибәрелергә тиеш. Сез алай борчылмагыз, хәзрәт, губернатор үз кеше минем. Аны күргәч тә сезнең хәлне сөйләп, аңа бөтенесен аңлатып биремен. Ул үзе дә императорга докладной записка язмый калмас әле. Так что сезгә тагын бер плюс булыр. Конечно, мин үзем дә яза алам алуын. Правда, императорның үзенә түгел, аның хатыны исеменә. Мин императрица белән бик яхшы отношениедә. Столицага килүемне ишетсә, шундук мине алырга карета җибәртә ул. Сездән яшереп тормыйм, без аның белән үзара хатлар да алышкалыйбыз. Может, миңа да сезнең хакта императрицага хат язып җибәрәгәдер, ә?» Гәрәй морзаның шундый кодрәткә ия булуына, шундый асыл затлар белән танышлык итүенә хайран калып утырган бер катлы Әкрәм карый сөенеп бетә алмады. Аның ил йомышын уңай якка хәл итү турындагы өмете үскәннән-үсә барды һәм ныклы бер ышанычка әверелде. «Зинһар, ярдәм итә күрегез инде, морза әфәнде. Бу яхшылыгыгыз өчен сезгә гомер буе дуга кылырбыз», – диде ул, түбәнчелек белән баш иеп. «Монда баш ватып торасы нәрсә юк, хәзрәт. Дин өчен мин бөтенесен эшләргә әзер. Конечно, бераз расходлар булуын. Әйтегез, күпме кирәк? Хәле бездән килгәнчә тырышырбыз», – диде Әкрәм карый. Морза эре генә кыйланып, төймәләре фил сөягеннән кырып ясалган бәләкәй генә счетны үзенә таба шудырып китерде дә, Әкрәм карыйга ишетелерлек итеп, тотыласы чыгымнарны исәпли башлады. «Прошениенең переводын ясату өчен, пожалуй, 50 сум җитәр. Нотариуста доверенность раслату өчен тагын 50 сум. Аннан губернаторга подарок алырга кирәк, ул һәйбәт сигараларны бик ярата. Моның өчен 100 сум китәр дип уйлыйм. Ну, аннан соң инде императрицага да 1-200 сумлык подарок-мазар алып җибәрергә кирәк булыр. Булардан башка минем бу эшкә бәйле расходларым да булачак. Конечно, 100 тәңкәдән арттырмаска тырышырмын. Менә күрәсез, сезнең зур, важный бу эшегез нибары 500 сумга төшә». Әкрәм карыйның бөтен тәне буйлап суык йөгерде. «Морза әфәнде, минем ул хәтле акчам юк шул», – диде ул. «Зарар юк, булган хәтлесен бирерсез. Ә калган өлешенә расписка язып, миндә доверенностьыгызның копиясын калдырырсыз. Авылдашларыгыз исеменнән язылган доверенность бардыр бит? Бик шәп алай булгач. Мин сезне ашыктырмам, кирәкле сумма җыйналып беткәнче сабыр итәрмен. Мөселман кардәшләремә мин рәхәтләнеп ярдәм итәм. Аларны рәнҗетергә җыенмыйм. Яныгызда күпме акчагыз бар сезнең?» «200 тәңкәләп булыр, шәт». «Бик яхшы. Эшне башлап җибәрергә шул җитеп торыр». «Морза әфәнде, сезгә алай бар акчамны бирсәм, үзем нишләрмен соң мин? Минем үз чыгымнарым да бар бит. 50 сум сезгә артыгы белән җиткән. Ә 150-сен миңа бирегез». Мондый катгый таләптән Әкрәм карый тәмам югалып калды. Ул күндәм кыяфәттә тагын куенына тыгылды һәм акча янчыгын чыгарып 150 сумны санады да морзага бирде. Морза акчаны игътибар белән яңадан санап чыккач, чиста вексель бланкысы алып, карыйдан шул бланкка имза куйдыртты. Шуннан соң Гәрәй морза 150 сум акчаны алуы турында култамга кәгазе язды. Аны карыйга бирде дә, прошение белән вәкаләтнамә кәгазен үзендә калдырып, «Бер көннән керерсез, хәзрәт. Барысы да әзер булыр», – диде. Карый чыгып китте. Гәрәй морза исә өстеннән чапаны белән түбәтәен салып ташлады, сигара кабызды да биегәндәй җиңел адымнар белән алгы бүлмәгә чыкты. «Әйе, юләрне чәчеп үстермиләр», – диде ул, үз алдына көлемсерәп. Ашыкмыйча гына пальтосын, котелогын, замша перчаткаларын киде, көмеш ябалдашлы кул таягын эләктерде дә «Рекс, Рекс!» дип этен чакырды. Янәшәдәге бүлмәдән бозау хәтле зур синбернар килеп чыкты.
Морза этнең муенсасына чылбыр бау эләктереп ишеккә таба юнәлде. «Мари!» – диде ул чыгып барышлый асрау кызга. «Без Рекс белән бераз йөреп кайтабыз әле. Берәр кеше килсә, яки баринең сораса, судка китте. Кичсез кайтмый диген. Ну, Рекс, әйдә киттек. Син шаят бунтовщик түгелсеңдер бит. Йөреп кайткач шоколад бирәмен үзеңә». Мәхмүд Галәү. Мөхаҗирләр. Мошауи бер кешене дә кабул итми, диде. Өченче килүендә дә Әкрәм карый Морза өйдә юк дигән җавапны ишетте. Ул аның кайтканын капка төбендә көтеп тормакчы булган иде дә, ләкин үзенең хәлфәлек дәрәҗәсен түбәнсетүдән куркып, һәм аннан да битәр болай арттан калмый йөрүе белән Морзаны ачуландырырмын дип уйлап, тиз генә килгән юлыннан кире китеп барды. 4нче тапкыр килүе генә бераз уңышлырак булды. Морза авылындагы имениясына кайтып китте, диде әлеге асрау кыз, һәм Әкрәм карыйга бер пакет тоттырып, менә сезгә шушыны калдырды, дип өстәде. Пакетка прошениянең русча тәрҗемәсе белән вәкаләтнамә салынган иде. Соңгысының икенче ягында копиясе алыну турында нотариус тамгасы да бар иде. Карый вәкаләтнамәдән копия алынуның сәбәбен тикшереп нитеп тормады. Авыл халкы тарафыннан үз исеменә бирелгән вәкаләтнамә Морзага векселдәге Әкрәм карый имзасын законлаштыру, тасдыйк итү өчен кирәк булыр дигән уй бу минутта аның башына да кереп карамады. Прошениянең татарчасы белән русча тәрҗемәсенең гербты кәгазьгә күчерелгән икенче нөсхәсен асрау кыз аерым биреп, «Буларын Морза губернаторга илтергә кушты», – диде. Морзаның губернатор белән алдан сөйләшеп куюына шиге калмаган Әкрәм карый күз карасыдай кадерле кәгазьләрне яңадан куенына төреп тыкты да, шат, җиңел адымнар белән губерна канцеляриясенә карап юл тотты. Губерна канцеляриясе 3 катлы таш йортка урнашкан иде. Парадный ишеге каршында, урамда, көзгедә ялтыравык лакка буяулы, берсеннән-берсе матур, кечкенә көймәле чаналар тезелеп киткән. Кер, симез атларның сыртларына челтәрле ефәк япмалар капланган. Салкын җил япма чукларын чайкалдырып тибрәтә. Һәрберсе озын чабулы, киң якалы кайры туңа төренгән кучерлар исә туңмас өчен бияләй кигән кулларын бер-берсенә суккалап, чана көймәләрендәге хәтфә җәелү утыргычларга һәм аю тиресеннән тегелгән аяк япмаларына җил салган карны әледән-әле себереп төшергәлиләр иде. Әкрәм карый авыз эченнән генә дугалар укый-укый, парадный баскычтан югары күтәрелде дә, йортның аскы катындагы зур, киң вестибюльгә керде. Вестибюльнең түрге почмагындагы эскәмиядә озын мыеклы, таза гәүдәле городовой һәм аның янәшәсендә алтын төймәле, ука белән чигүле яшел ливрея һәм шундый ук ука тасмалы фуражка кигән җирән сакаллы тагын бер кеше утыра иде. Аларны күргәч, Әкрәм карый калтырана ук башлады. «Я илаһым, үзең сакла. Теге ука читле картуз кигәне губернатор үзедер инде. Һич булмаганда аның баш ярдәмчесе сымаграк кешедер», дип уйлады ул. Һәм бүреген салып, култык астына кыстырды да, аяк очларына гына басып атлый-атлый, эскәмиядә үзара нидер сөйләшеп утыручылар янына якынлашты. Аннары калтыранган куллары белән кесәсеннән прошение кәгазен чыгарып, әлеге яшел ливреяле кешегә таба сузды. Әммә җирән сакаллы кеше урыныннан да кузгалмады. Кыска юан бармакларын симез корсагы өстенә кушырып утырган хәлдә, Әкрәм карыйның арык гәүдәсенә өстән генә бер карап алды да, татарчалап: «Сиңа ни кирәк?» – дип сорады. Ана телендә эндәшкәнне ишеткәч, Әкрәм карыйга җан керде. «Мөселман икәнсең ләбаса», – диде ул. «Ә мин сине урыстыр дип торам тагын. Менә энем, шушы прошениене патша әгъзәм хәзрәтләренә бирергә кирәк иде. Югарыгы катка мен. Прошениеларны шунда кабул итәләр. Анда кемгә бирергә соң аны?» «Бар, шунда сорарсың», – диде яшел ливреялы, йөзен читкә борып, һәм городовой белән өзелгән әңгәмәсен дәвам итте.
Карыйның мондый эре кыяфәтле кешегә яңадан сорау бирергә кыюлыгы җитмәде, һәм ул, кире борылып, баскычка таба атлады. Басмаларга куркып кына басып, астан өскә кадәр сузылган палас юлны таптамас өчен, баскыч кырыйлатып кына ул икенче катка күтәрелде. Анда Әкрәм карый тагын ниндидер зур, иркен бер бүлмәгә килеп эләкте. Бүлмәнең барлык тәрә-зара стеналары буйлап шкафлар тезелгән иде. Кайбер ачык калдырылган шкафларның шүрлекләрендә чит кырыйлары тетелеп беткән папкалар, кәгазь төргәкләре күренә. Шкаф эсләренә өелгән шундый ук төргәкләрдән исә ишәк колаклары сыман ертык, таушалган кәгазь чуклары салынып тора иде. Тәрәзә рамнары инде кыйшайган, буяулары саргаеп купшыра башлаган. Тузанлы пыялалар аркылы бүлмәгә бакча ягыннан кышкы көннең тонык яктылыгы сирпелә иде. Ялтыравык тимәле мундирлар киеп, якаларына йолдызлар кадаган ниндидер кешеләр бер туктаусыз керә-чыга йөриләр. Ишек ачылып ябылган арада күрше бүлмәләрнең дә эчләре күренеп китә. Анда да биредәге шикелле үк стена буйларына шкафлар тезелгән. Анда да шул ук тәртипсезлек хөкем сөрә. Шундый ук мундирлы кешеләр тыз-боз йөри. Түргә ике тәрәзә арасындагы стенага яшь патшаның портреты эленгән. Чебеннәр таплап бетергән алтын рамның артында, аралыкта матәм әләмнәре сыман пәрәвез ятмәләре җилферди. Тынчу һава, кәгазь, каләм кыштырдавы, кереп-чыгып йөрүчеләрнең аяк тавышлары – булар барысы да мондагы шыксызлыкны көчәйтә, бүлмәне тагын да котсызрак итеп күрсәтә иде. Уң як стена буендагы озын агач кәнәфидә городовой йокымсырап утыра. Аңардан бераз читтәрәк 4-5 крестьян урнашкан иде. Аларның берсе кулына кәгазь тотып кергән карыйны күреп алды да, түрдәге өстәл артында утырган чиновникка таба кулы белән ишарәләде. Карый тавыш чыгармас өчен әкрен генә басып, крестьян ишарәләгән якка таба атлады. Чиновник түбән иелгән башын кырын салып һәм артык тырышудан телен чыгарып, көчәнә-көчәнә нидер язып утыра иде. Өстәл өстендә төрле эш кәгазьләре аунап ята. Зур кара савыты дегет чиләгедәй катып, чирканыч бер кыяфәткә кергән. Яңа чагындагы әвәлге төсе уңып, кырыкмаса кырык җиреннән тишелгән таплы клеенка эскәтер өстендәге кәгазьләр арасыннан шәм төпчеге һәм күмерле суыргыч таякчыгы күренеп тора. Җиз шәмдәл төбенә исә һәммәсе бергә буталып, тәмәке төпчекләре, янган шырпы, күгәргән иске каләм, сынык энә һәм төрле төстәге җеп кисәкләре өелгән иде. Чиновник борылыбрак утырды һәм Әкрәм карыйга аның маңгай турысыннан яртылаш чәче кыелган такыр башы, күптән юылмаган җыерчыклы муены, керле киҗе мамык якасы белән кырылып искереп беткән кара галстугы аермачык күренде. Бу губернатор түгел иде, билгеле. Шулай да карый уенча ул түрә кешеләрнең берсе булырга тиеш иде. Чит кешеләр өендә кулына комган тотып, бәдрәфханәгә барып килергә кирәк булганда, карыйның юлда хатын-кызга юлыкмас өчен үзенең килгәнен белгертеп, ерактан ук тамак кырып тавыш бирә торган гадәте бар иде. Бу юлы да ул шул сыналган алымын кулланырга булды. Ләкин аның тамак кырып, йөткергәләп торуына түрә кеше игътибар итмәде. Шул чакны яшь кенә бер егет өстәл янына килеп, чиновникка ниндидер сорау белән мөрәҗәгать итте. Тегесе җавап кайтармагач, егет сорауны тагын да кычкырыбрак кабатлады. Ниһаять, чиновник гәүдәсен турайтып, урындык аркасына терәлеп утырды, ручкасын өстәл өстенә ташлады да, ачу белән нәрсәдер кычкырып әйтте. Аның көлсу төстәге салынкы кашлары астыннан акаеп караган күзләрендә нәфрәт чаткылары елтырады. Колагына җеп белән эләктереп куелган һәм бер пыяласы чатнаган күзлеге ачудан кечкенә борыны өстендә сикеренде. Бызау кыергыдай озын мыеклары ярсып тырпайды. Кипшергән яфраклы каен себеркесе төсендәге чигә чәчләре белән каймаланган йөзе бу минутта көлке дә, куркыныч та булып тоела иде. Губернатордан кала иң өлкән түрә шушыдыр ахры, дип уйлады Әкрәм карый. Ләкин шул вакыт ишек яңадан ачылып, бүлмәгә икенче берәүсе килеп керде. Һәм әле генә төкерек чәчеп җикеренгән чиновникның тәкәбберлеге шундук юкка чыкты. Бөтен йөзе кыяфәте мөлаемланып, күндәм, буйсынучан бер төс алды. Ул җәһәт кенә урыныннан сикереп торды да, ишектән керүче кешенең каршысына йөгереп барып, аңа ихтирамлы күз карашын текәде. Һәм тегесе нәрсә турындадыр сүз каткач,
килешкәнлеген аңлатып баш иде. Әкрәм карый исә яңа чиновник күренү белән дәрәҗә ягыннан беренчелекне һич икеләнмичә аңа бирде һәм аны түрәләр арасында губернатор ярдәмчесеннән дә ким кеше булмаска тиеш дип алдан ук күңеленә беркетеп куйды. Бүлмә эчендәге бүтән һичкемгә игътибар итмәстән, ул ялварулы күз карашын бары шушы кешегә генә юнәлтте һәм беренче мөмкинлек чыгу белән аңа кулындагы кәгазьләрен сузды. Олуг түрә кәгазьләрне алып, прошениенең русча тәрҗемәсенә һәм татарчасындагы ахыргы битләрне чуарлаган исәпсез-хисапсыз тамгаларга күз йөгертеп чыкты да, мыек астыннан гына көлемсерәп нидер әйткәч, бөтенесен Әкрәм карыйга кире бирде. Русча бер кәлимә сүз белмәгән мескен хәлфә нишләсен? Кулындагы кәгазьләрен җилфердәтеп, яңадан бер читкә китеп басты. Ул арада Олуг түрә бүлмәдән чыгып китте. Аның алдында әле генә ялагайланып бөтерелгән баягы чиновник та кире үз урынына барып утырды. Бары шул чакта гына ул карыйдан кәгазьләрне алырга дип кулын сузды. Кәгазьләрне бик җентекләп, кат-кат укыганнан соң, чиновник Әкрәм карыйга борылып нәрсәдер әйтә башлады. Ләкин карый аның сөйләгәненнән берни төшенми иде. Ниһаять ул рус сүзләрен рәхимсез рәвештә вата-сындыра, үзенең бары татарча гына белгәнлеген аңлатты. Чиновник озын агач кәнәфидә йокымсырап утырган Городовойга таба борылды да: «Кириллыч, бар Абдулланы чакырып мен!» – дип кычкырды. Кириллыч утырган җиреннән ялкау гына күтәрелеп, «Мине ник бимазалыйсыз?» дигән бер кыяфәт белән әкрен генә ишеккә таба юнәлде. Бераздан Абдулла дигәннәре күренде. Бая губерна канцеляриясенә килеп кергәч тә, Әкрәм карый күзенә губернатор булып күренгән яшел ливреялы швейцар иде бу. Ул шундук чиновникның сүзләрен тәрҗемә итеп бирде. «Синең гербовой салымың түләнмәгән икән. Начальник шуны түләргә кирәк», ди. Карый бишмәт чабуларын ачып, куеныннан акча янчыгын чыгарды да тиешле сумманы санап бирде. «Сорачы туган, эш кайчан хәл ителер икән?» – диде ул, Абдуллага мөрәҗәгать итеп. Түрә кеше Абдулла белән карыйга таба мәгънәле күз карашы ташлап алды да ниндидер серле сүзләр әйтте. Абдулла бу сүзләрне тәрҗемә итеп: «Майланмаган арба шыгырдый торган була, хәзрәт, аңлыйсыңмы?» – диде. Сөйләшүнең яшерен мәгънәсенә төшенә башлаган Әкрәм карый бишмәте карыныннан тагын акча янчыгын тартып чыгарды. Шулай итеп, түрә кешегә 5, ә Абдуллага 1 тәңкәдән майлау сәдакасы бирелде. «Инде борчылма, хәзрәт, йомышыңны бүген үк губернаторга җиткерерләр, ә иртәдән калмый прошениең патша хәзрәтләренә җибәрелер», – диде Абдулла. «Тагын сорале, энем, нәтиҗәсе ничек булыр икән? Яхшы булып бетәр ихтималы бармы?» «Анысын ул тәгаен әйтә алмый», – дип куйды швейцар эре генә. «Бөтенесе патша ихтыярына бәйләнгән. Ул әле яшь патша, үз кулы астында күпме кеше яшәгәнен белергә теләсә дә сәер түгел. Әйтик, көтүче дә үз көтүендә күпме мал барлыгын белергә тиеш бит». Мәүлә Кылы авылы крестьяннары тарафыннан үз өстенә йөкләнгән зур йомышны Әкрәм карый әнә шулай үтәде. Мәдрәсәгә кайткач, Әкрәм карый: «Каладагы эшләр бетте, Әхмәт Сафа энем. Прошениене бирдем», – диде. «Төн-фәлән дип шикләнмәсәң, хәзер үк кайтыр юлга чыгарга була». Сафа бу тәкъдимгә шатланды гына. «Нәрсәдән шикләнергә? Алла боерса, бер нәрсә булмас», – дип җавап бирде ул. «Китәбез, мулла абзый, хәзер атны гына җигеп керәм». Исмәгыйль һәм аның шәрикләре белән саубуллашканнан соң, Сафа белән карый авылга карап юл тоттылар. Кала тормышына ияләшеп, бераз ял иткән ат йөгертеп кенә барды. Урамда тыз-боз йөреп торган конкалар аны инде әвәлгечә шикләндерми, өркетми иде. Берсенең яныннан ул хәтта чабып узып китәргә дә курыкмады. Әкрәм карый чананың бер почмагына кереп посты да, калада башыннан кичергән күңелле һәм күңелсез истәлекләргә бирелде. Мортаза байда булган гөләмә мәҗлесе, кырыс холыклы Сукыр каюм, аның фәкыйрь өе, ихтирамлы Гәрәй морза – булар һәммәсе дә аның күңеленнән тагын бер мәртәбә җанланып узды. Сафа да нәрсә турындадыр уйга батып бара иде. Ниһаять ул тынлыкны бозып, үз алдына әйткәндәй: «Һай, шукта инде бу шәкерт халкы», – дип куйды. «Нигә алай дисең, Әхмәт Сафа? Үз башымнан кичергәнемне әйтүем. Без килеп төшкән көнне үк алар миңа кушамат тагып өлгерделәр, каһәрләр.
Кая гына бармыйм, һәр җирдә йомыкый дип артыннан кычкырып калалар. Мулла кушкан исемемне онытаммы әллә дип торам. Тагын нәрсә уйлап чыгарганнар диген. Бер көнне шулай кич белән атны карап ашатып кердем дә, эш юклыктан почмакка барып утырдым. Шунда утырган көйгә йоклап киткәнмен бит хәерсез. Бер заман нәрсә беләндер шап берне баш түбәсенә. Күземнән утлар күренде, аудым да төштем идәнгә. Үлемем шушы икән мәйтәм. Исемә килгәч кенә белдем, иләмсез калын китап белән сукканнар тегеләр. Үзләре белмәмешкә салыша, сораштырган булалар. Нәрсә булды сиңа, Йомыкый абзый янәсе? Миннән шулай көлүләре инде шайтаннарның. Тагын берәр нәмәрсәкәй эшләмәгәйләре дип, ул төнне бөтенләй йокысыз уздырырга булган идем дә, күпкә түзә алмаганмын. Кабат йоклаганмын. Бер вакыт төшкерәсем килеп уянып киттем. Тотындым шундый төшкерергә. Һич туктап булмый бит, чын менә, мулла абзый. Монысында нәрсә эшләгәннәр дисеңме? Кагазны көпшә сыман итеп төргәннәр дә, эченә төелгән борыч салып, шуны борын тишегенә өрдерткәннәр. Соңыннан әйтәм үзләренә. Болай шаярырга ярыймыни дим. Ялгыш күзгә эләктереп сукыр калдыруыгыз бар бит дим. Тагын көләләр. Сукыр калсаң соң, мәдрәсәгә суфи итеп куярбыз үзеңне. Кала кешесе булырсың, авылга кунакка гына кайтып йөрерсең диләр. Ни дип җавап бирәсең инде аларга? Икенче бер мәртәбәсендә иртән ишек алдына чыгыйм дип, киез итегемне кисәм, эче тулы лашма су. Көне буе мич янында киез итекләрем кипкәнен саклап утырдым. Сакламас идең, минсез үзләре киптерә башлавы бар. Ул чагында инде көт тә тор. Итекләреңнең күмере түгел, көле дә калмас. Хей, бар шуклыкларын сөйли башласаң, авызыңда сүзең җитмәс. Бер вакыт тагын базардан кайтсам, солы капчыгына көл аралаштырып салганнар. Безнең ишедән көләргә осталар әйтәсе дә юк. Без кем аларга? Кем булсын, сала мужиге. Кая инде ул безгә кала кешеләре белән тиңләшергә? Кабат калада булырга туры килсә, валлаһи газим, мәдрәсә ягына әйләнеп тә карамыйм. Постоялый дворга төшәчәкмен. Әле дә ярый эшебез уңды. Прошениене тиешле җиренә ирештердең, мулла абзый. Әйе, анысы, Аллага шөкер, әйбәт булды. Эшнең яртысы эшләнде. Хәзер инде патша әгъзам хәзрәтләреннән уңай җавап килгәнне генә көтәсе калды, диде карый. Мөхаҗирләр. Җиденче бүлек. Зурак эшләр өчен кирәкле әзерлеге булмаган. Һәм мондый чуалышларны төпле бер изгә салып киңәйтеп җибәрерлек җитәкчеләрдән мәхрүм булган халык берничә түрәне үтереп, якын тирәдәге утарларны талап, азрак уч алган төсле булгач, кызуы сүрелде. Чуалыш кузгалышны зурайтып җибәрә алмыйча басылды. Йөрәгендә кайнаган ут казанын сүрелдерә алмыйча ярсып җилкенгән, әллә нинди котышкыч зур теләкләр белән янып, зурак эшләргә ашкынган Таҗи һәм Фәхри шикелле аерым кешеләр булса да, алар бик аз. Диңгездән бер тамчы гына иде. Түрә кара пранзаран килеп, әллә кайларга качып һәм яшеренеп беткәнлектән, чуалышка катнашкан бөтен волостьлар, авыллар һаман да хөкүмәтсез, властьсыз килеш иде әле. Халык урыс патшасының тупас һөҗүмнәреннән вакытлыча котылып, азрак тынычланган төсле дә күренә. Әллә нинди шомлы бер якын киләчәкне сизенеп, куркынган шикелле дә тоела иде. Патшага, губернатор, сенатка, тагын әллә кайларга, әллә кемнәргә прошение биргән авыллар үз прошениеларына җавап килгәнен көтәләр иде. Кырлардагы кар диңгезе бераз басылып, шиңеп, өске ягы кояш нуры белән пыяла төсле ялтырап күзләрне камаштыра. Ызаннар буенча тезелеп үскән былтыргы әрем, алабута һәм тигәнәкләр тигез кар өстеннән төртеп чыгып, әллә кайларга,
бик еракларга алып китә торган билгесез серле юлның маяклары шикелле күренәләр. Бераз өскәрәк калкып калган ат юллары да ак мамык өстендә борылгалап йөргән соры елан төсле тоелалар иде. Менә бер көнне иртән яктырып килгәндә генә басу капкасы төбендә чанага җигелгән атлар, әллә нинди ят кыяфәттәге кешеләр күренде. Аларның кайсы юл белән һәм кайдан килеп чыкканнарын күргән-белгән кеше юк иде. Әйтерсең лә җир астыннан килеп чыктылар, гүя күктән иңделәр. Авыл читендәге өйләрдән берән-сәрән генә чыккалаган кешеләр, кулларын каш өсләренә куеп, әсәреп карый башлаганда гына юл буенча тезелгән олаулар туктады. Чаналардагы кешеләре олаулар буенча мәтәлә кадала йөгереп басу капкасы төбенә җыйнала башлады. Иң арттагылары алга килеп җиткәч, җиназа укыгандагы шикелле рәт-рәт булып тезелделәр. Алда ялгыз басып торган берәүсе нәрсәдер әйтеп кычкырды. Шуның артыннан ук залп белән атылган мылтык тавышы җилсез саф һавада бөтен авылны яңгыратты. Карындык тәрәзәләр дерелдәп калтырады. Ындырлардагы һәм каралты түбәләре астындагы карга, шәүкә, күгәрченнәр ояларыннан тузгып чыгып һавада оча башладылар. Ямсыз, шыксыз һәм котсыз тәбәнәк өйләрдән йөгерешеп чыккан халыкның күзләре тавыш ишетелгән якка төбәлде. «Хайт, 2-3! Хайт, 2-3!» дип бирелгән команда авазлары белән бер үк вакытта көйләп кагылган барабан тавышы яңгырады. Рәткә тезелгән мылтыклы солдатлар, көрт ярып, барабан көенә кызу-кызу атлап, бөтен авылны дер селкетеп уятып, урам буенча килделәр дә капкасына «Староста» дигән язу кадакланган Фәйзулла куштан йорты турысына туктадылар. Артларында сузылган олаулары да авыл урамына кереп беткән иде инде. Туры килгән кием затын бөркәнеп чыккан бер агай, солдатларны күзеннән уздырып җибәргәч, бу күренешнең нәрсә аңлатканын төшенеп, һәм хәзернең эчендә генә үзен чолгап алган, әллә нинди тойгыларга бирелеп булса кирәк, үзе шикелле берәүгә: «Җәләй күрше, күрдеңме?» – дип кычкырды. «Ие», – диде күршесе, «сыртларны әзерли башларга кирәк, көт тә тор, менә күрерсең». Килүчеләр халык телендә обжор командасы дип йөртелә торган җаза фиркасы иде. Иртәгесен яңа становой да берничә стражник ияртеп авылга килеп җитте. Сапый старшина белән писарь дә яшеренгән җирләреннән чыгып, Мәүлә Кылы авылына килделәр һәм үзләрен якларга, сакларга килүче җаза фиркасының хезмәтенә әзер тордылар. Старшина белән писарь Фәйзулла куштанга урнаштылар. Становой Шәмси муллага, башлык офицерлар Сабирҗан мәзингә урнаштырылды. Солдатлар башка йортларга таратылды. Тикшерүләр шул көндә үк башланды. Үтерелгән становойга башлап һөҗүм итүче Таҗи белән Фәхри каядыр качып өлгергәннәр иде. Ә стражникларны арт яктан кочаклап алучылар Мулла мәзин һәм куштаннар күрсәтүе буенча кулга алынып, аяк-куллары богауланып, шул көндә үк калага озатылдылар. Аннан соң чуалышка катнашмаган кешеләрнең исемлеге тезелде. Чуалышның башындарак «Без ил белән бергә инде, ни күрсәк тә бергә күрәбез» дип шапырынган Мулла мәзин һәм куштаннар сан алырга килүчеләрне куып җибәргәч тә, астыртын гына берәм-берәм волостька барып, үзләрен яздырган һәм сан алу мәгълүматын вакытында тапшырып, хөкүмәт боерыгын үтәгән булып чыктылар. Шуның өчен дә алар чуалышка катнашмаган булып табылдылар. Чуалыш вакытында авырып яткан яки өйдә туры килмәгән кешеләр дә Мулла мәзин һәм куштаннар рәтенә теркәлде. Шулардан кала бөтен халык чуалышка катнашучы саналды. Булар эченнән дә Бояр утарын таларга баручыларны аерып алып, үзенә башка бер исемлек төзелде. Утар талауга катнашмый калучыларга 15-шәр, тегеләренә 25-шәр чыбык сугылачак булды. Кичкә таба 1-2 йөк чи карама чыбыгы да урманнан кайтып, кемнеңдер мунчасында пешекләнеп өлгергән. Һәм караңгы төшкән вакытлардарак кына киезләргә урап китерелеп, каравыл өенең идәненә ташланган иде. Төн узды. Тагын таң атып яктырды. Авыл уянды. Кояш күк читеннән үрмәләп югарыга күтәрелә башлады. Көнбатыш яктан ала-кола болыт төркемнәре килгән төсле күренә.
Кыйбла яктан көчле җил үкрә, яфраксыз агачларның ботаклары буйлап каткан ак бәсләрне коя һәм ачык тишекле каралты түбәләренең калдык саламнарын тузгытып очыра иде. Десятский, Соцкийлар тагын тәрәзә ишекләр шакылдатып, «Җыенга, җыенга, берәү дә калмаска!» дип кычкырып уздылар. Икенче төрле курку белән куркып, яңа тойгылар белән көрәшеп азаплана башлаган халык теләр-теләмәс кенә тагын каравыл өенә агылды. Каравыл өен һәр яктан чолгап урап алган кораллы солдатлар, андый-мондый хәл була калса, мәрхәмәтле патшаның изге боерыкларын үтәргә әзер торалар. Шул сәбәптән җыенга дип килгән һәрбер кеше капканга эләгә, һич кире чыгарылмый, өенә җибәрелми иде. Түрәләр бөтен өере белән бер юлы килделәр, һәм йөрәк көче белән нәрсәгәдер ашкынган, һәм чарасыздан сыкранып ниндидер салмак бер көйгә гөрләп торган халык арасыннан үзләренә бирелгән тар аралыктан узып, каравыл өенә кергәч, электән билгеләнгән урыннарына тезелешеп утырдылар. Байлар, куштаннар, мулла-мәзин барысы да шунда иде. Берничә стражник кереп ишек төбенә басты. Берсе мич буенда торган озын эскәмияне уртадагы бушлыкка китереп куйды. Тагын берәүсе пешекләнгән чи карама чыбыгын кочаклап китереп эскәмия янына салды. Фәйзулла староста һәммә нәрсәнең кирәгенчә әзерләнеп беткәнен күргәч, алдындагы язулы кәгазьләрнең берсен алды да өй ишеген ачып: «Шәфигулла Хәсбиулла улы!» дип кычкырды. «Мин!» «Әйдәле, энем Шәфик!» диде староста. «Монда сиңа тамга саласы бар икән!» «Мин» дигән егет эчкә керде. Староста шундагы стражникларга нәрсә турысындадыр ишарәләгәч, тагын үз урынына барып утырды. Шәфикны ике яктан ике стражник эскәмия янына төрткәләп китерде, һәм берсе төксе генә әйтеп: «Әйдә сал бишмәтеңне, ят шунда!» дип эскәмияне күрсәтте. Өченче бер стражник идәнгә бөгелеп, шымарак, сыгылмалырак һәм суккан чакта сызгырып төшәрлегрәк җилле чыбык сайлый иде. Шәфик стражникның сүзен аңлап җиткезмәде. Чөнки ул старостаның сүзеннән берәр кәгазьгә тамга саласы бардыр дип аңлаган иде. Суктырылачагын белсә дә, беренче таякның үзенә насыйп булуын уйламый иде әле ул. Шуның өчен дә ул, бераз аптырап, түрдә утырган түрәләргә күзен тутырып карады. «Становой, нәрсә катып торасың? Әллә ишетмисеңме?» дип, аяк тибеп кычкыргач кына, ул мәсьәләне тәмам аңлады. Ләкин анда да бишмәтен салырга ашыкмады. Становойның кушуы буенча стражниклар аны җилтерәтеп чишендерделәр дә, күтәреп алып, эскәмиягә йөз түбән сузып салдылар. Бер стражник башына атланып утырды. Икәүсе аның ике аягын түбәнгә басып чүгәләп тоттылар. Кулына пешекләгән чи карама чыбыгы тотып, Шәфикның аяк очына баскан 4нче стражник: «Моңар ничәү?» дип сорады. Һәм старостадан «25» дигән җавапны алгач, элек ике учына төкерде. Шуннан соң чыбыкны югары күтәреп, һава яры сызгыртып, чын көче белән Шәфикның ялангач аркасына берне тартты. Сугылучы яман ачы тавыш белән кычкырып җибәрде һәм аркасын дуга төсле итеп кәкрәйтеп күтәрде. Шәфик тавышын ишетеп, тыштагы халык та гөрләп шаулый башлады. Урамның икенче читенә җыйналган чуп-чуар хатын-кыз, бала-чага төркемендә дә чырылдап кычкырышкан, әрнеп елашкан тавышлар ишетелде. Сугыш хәленә китерелгән солдатлар, мылтык чакмаларын чакылдаткалап, команда көткән бер рәвешкә керделәр. Сугучы стражник: «Аркаңны күтәрмә!» дип, Шәфикның аркасына чыбыкның сап ягы белән кат итеп төрткәч, җилләндереп, сызгыртып, тагын берне сукты. Шәфик тагын да ачырак итеп кычкырды. Тыштагы тавыш тагын да көчлерәк ишетелсә дә, кан коярга торган кансыз солдатлар аркасында бу юлы тәртип бозылмады. Эчтәге түрәләр, куштаннар, бәхетле байлар бик тыныч утыралар иде. Шәфикка бер унлап таяк сукканнан соң, аның аркасыннан чыккан кара кан аяктан тотып торучылар битенә чәчрәп, каравыл өенең җир идәненә тамчылый башлаганда, становой урыныннан сикереп торып, эскәмия янына килде дә, стражник кулыннан чыбыкны тартып алып: «Карап торам да, син юньләп суга белмисең икән. Менә кара, икенче минемчә сугарсың, менә болай сугалар аны!» дип, чын көче белән сукты һәм чыбыкны Шәфикның аркасыннан алган чагында сыдыртып, ышкып,
Былай да кара кан агып торган яраларны ертып алды. Ул стражникны өйрәтер өчен суга торгач, бөтенләй кызып китте булса кирәк. Шәфыйк өлешен үзе тамамлады. Староста: «Җитте! Төгәл 25 булды», дигәннән соң да ул: «Монысы пахоту булыр, алай булгач», дип, тагын бер сукты да, чыбыкны идәнгә ташлап, үз урынына китеп утырды. Бу вакытта инде Шәфыйк кычкырмый, тыпырчынмый, ул әллә кайчан исеннән язган иде. Аны бишмәтенә урадылар да, старостаның җигүле атына салып, өенә озаттылар. Аннан соң тагын берәү чакырылды. Ул да шул рәвешчә сугылып, истән язган хәлендә өенә озатылгач, башкасы кертелде. Анысының эше беткәч, тагын. Шулай берәм-берәм чакырылып, ялангач аркаларга канлы тамгалар салынып, өйләренә зата торгач, 25-лекләр бетеп, 15-лекләргә нәүбәт җитте. Алары да шулай сугылып, өйләренә озатыла башладылар. Төш вакыты узды. Түрдә утыручылар ялыгып, сугучылар арып киләләр иде инде. Становой Сапый старшинага карап: «Егетләрне бераз ял иттереп, үзебез тамакланып алмыйбызмы?» – диде. «Ярый», – диде карт старшина. «Тагын берәрсен кертеп чыгарыйк та...» Теге егет чыбыгын да яңа алмаштырды бугай. Яңа чыбык әрәм булмасын. Каны катса эшкә ярамас була торган. Фәйзулла староста кәгазен тотып барып ишекне ачты һәм «Әкрәметдин Мөбин улы!» дип кычкырды. Әлеге чакырылган кеше Әкрәм карый булып, ул гадәттә җыеннарга йөрмәсә дә, бу юлы старостаның атап чакыртуы буенча килгән һәм тыштагы халык арасында чуала иде. Үз исеме чыгу белән, ул да кассапка суелыр өчен керә торган аңгырак куй төсле, каравыл өенең тәбәнәк ишегеннән бөгелә төшеп эчкә керде. Канлы эскәмия янына килеп баскач, тилмереп караган күзләрен түрдә утыручыларга йөртә башлады. «Чәчеңне алган чакта пәке үтмәслек булса да авырта дип рәнҗисең бит. Шулай ук карап торып суктырасызмыни?» – дип әйткән төсле, Сабирҗан мәзингә карады. Ләкин мәзин күзләрен читкә чөерде. «Ничә елдан бирле балаларыгызга дин-иман өйрәттем. Үземә терәлгән бөтен ил хезмәтен үтәп килдем. Кызганмыйсызмыни?» – дигәндә әйтеп, байларга, куштаннарга карады. Булары да аның күзләре белән әйтелгән сүзен аңламаган булдылар. «Шушымы туганлык? Теләсәң мине бу газаптан, бу хурлыктан коткарырга синең бер сүзең җитә бит», – дип әйтергә теләгән күзләрен туган агасы Шәмси муллага төбәде. Ул да, башын алга бөгеп, күз кабакларын салындырды. «Становой, нәрсә көтәсен тагын? Чишен, ят!» – дип ачуланып кычкыргач кына, ул бәрән эчле, сатин тышлы намаз тунын салып, стена буена идәнгә куйды. Кызыл төймәле әдрәс бишмәтен һәм чулак җиңле бикасап казакиен салып, туны өстенә урнаштырды. Озын ак күлмәген муйнына хәтле күтәреп, итләч аркасын ачты да канлы эскәмиягә сузылып ятты. «Мөбин ахун мәхдүме, Бухара пишкадәме, Коръән хафиз, авылның эчкерсез күндәм, юаш һәм ярлы хәлфәсе, патшага прошение бирергә барган кеше» дип торучы булмады. Стражникларның берсе карыйның башына атланды. Икесе ике аягыннан тотты. Дүртенчесе башкаларны сыйлаган төсле үк итеп, пешекләгән чи карама чыбык белән һәйбәтләп тырышып, көч аямыйча сыйлады. Аның аркасына да канлы тамга салды. Билгеле карый да башкалар шикелле үк акырды-бакырды, кычкырды, елады, аркасын дуга ясады, тыпырчынды, дулады. Җир идәннең вак чокырларына җыйналган җәмәгать каны өстенә үз каныннан да тамчылар өстәп истән ауды. Аны да бәрән тунына урап өенә озаттылар. Түрдә утыручыларның кайсы берләре патшага прошение бирергә барганын становой белсә, тагын бер 15 таяк өстәтер иде инде моңар, дип уйласалар да, ул турыда сүз кузгатучы булмады. Тамгалау эше карыйдан соң вакытлыча туктатылды. Түрәләр сыйланырга таралыштылар. Стражниклар ял итте. Сугылу нәүбәтен көтүчеләрдән һич кемне һич кая җибәрмәделәр. Алар ах урып сыкрана-сыкрана палачларны көтәләр иде. Зубанилар тамаклану һәм ял итү эшен бик коры тоттылар. Чөнки аларны башка авылларда да шундый ук хезмәт көтә.
Башка авылларда да шундый ук изге бурыч үтиселәре бар. Ашыгайдылар. Яңадан җыйналып, бүленгән эшне дәвам иттерә башлагач, становойның соравы һәм Сапый старшинаның мәхкүлләве буенча тагын бер эскәмия арттырып, 2 урында суктыра башладылар. Стражниклар 2 станга җитәрлек булмаганлыктан, аяклардан тотып тору шикелле генә кечкенә эшләрдә булышлык итәргә риза булучылар куштаннар арасыннан да табылды. Бик тырышып эшләү аркасында гына сугыласы кешеләрнең саны кичкә таба азайды. Шулай булса да каравыл өендәге мунча кертү эшен караңгы төнгә хәтле сузарга туры килде. Чөнки түрәләр соңгарак калып булса да, Мәүлә Кылы авылының эшен бер көндә бетерергә булганнар иде. Берәр сәбәп белән бүген эләкмәгән яки сугылуны сизеп, күрше урыс һәм чирмеш авылларына качып котылган кешеләрне тотып, тиешле өлешләрен кирәгенчә тапшыру мәшәкатен авылда каласы башлык офицерлар үз өсләренә йөкләделәр. Становой старшина, писарь һәм стражниклар төн уртасы якынлашканда күрше авылга юнәлделәр. Ул авылга да икенче бер фирка килеп, кичәдән бирле становой белән старшинаны көтә иде. Барабан кагып, мылтык атып, авылга кергән обжор командасы җәза фиркасы шунда калды. Солдатлар рөхсәтсез сораусыз, эләккән бер әйберне тартып алып теләгәнчә файдаланырга һәм саклык азыгы булмаган йортларның актык сыерын суеп ашаудан да тартынмаска кушылып, йортларга таратылды. Шушы эш өчен атап әзерләнгән солдатлар түрәләрнең боерыгын үтәүдә билгеле кимчелек күрсәтмәделәр. Һәр эшне кушканча үтәп тордылар. Өстәвенә карт-корыны мыскыллау, хатын-кыз көчләү, урлау, талау шикелле һөнәрләре белән дә халыкны якыннан таныштырдылар. Шушы вакыйгага бер атна узгач, Гыйбат писар тагын үзенең иптәшләре белән сан алыр өчен Мәүлә Кылы авылына килде. Халык һаман да ачулы, әвәлгедән битәр үчле булса да, бу юлы карышучы булмады. Саналучылар теләгәннәрен эшләделәр, кирәкле мәгълүматны тоткарсыз алдылар. Башка йортлар рәтеннән алар Миңлебай Сафасы йортына да кергәннәр иде. Аркасы һаман да төзәлмәгән Сафа солдат сәкегә йөз түбән яткан килеш сан алучыларның сорауларын, хатыны Саҗидәнең аларга биргән җавапларын тыңлый. Саҗидә ялгышкан урыннарда гына төзәткәләп җибәрә иде. Алар белән эшне бетергәч, Гыйбат писар түрдәге пычмакта тәсбих тартып утырган карчыкка әйләнеп карады да, папкадан башка бер кагаз алып, карчыкның үзеннән сорашып, аның биргән җавапларын аерым кагазга терки башлады. «Әби, яшең ничәдә икәнен беләсеңме?» «Мин барыс елында туган идем, балам», – диде карчык. «Үз исәбем буенча 90-нан күп артык булмаска кирәк иде дә, менә яшьләр исәпләп 106-га чыгаралар ич». Гыйбат писар тагын бер кат Зөһрә карчыкның кыяфәтенә карап баш чайкап куйды. «Кайда тудың, кайда үстең, әби?» «Менә тагын. Әвен базында үсәләр дим икәнни? Авылда атам өендә үсмичә». «Атагызның өе нинди урынга салынган иде?» «Кояшка каршы тау башында иде. Өй турыбыздагы зур-зур шымырт агачлары ап-ак чәчәк ата, бакча артыбыздагы карт чыршы агачы төбеннән салкын чишмә кайнап чыга иде. Әй, ул чаклар! Искә төшкәч елыйсы килә. Хәзерге тормыш тәмук газабына әйләнде бит инде». «Ярый, әби», – диде Гыйбат. «Төрлесе булгандыр ул чагында да. Нәрсә ашап үстең?» «Бер мин генә имән әкәләсе ашап йөрмәдем инде. Башкалар төслек, ипи белән май, сусла. Әле ул чакта чәй дигән нәрсә юк иде. Инде генә чыкты». Гыйбат писар кагазларын, папкаларын сәкегә куйды да, иптәшен ияртеп ишек төбенә китеп туктады. Һәм: «Әйт, әби, без ничә кеше?» – диде. Аның бу эше үзенчә Зөһрә карчыкның күзләрен сынау иде. Карчык көчсез тавышы белән шаркылдап көлеп җибәрде. «Әй, балам», – диде ул. «Әле мин сезнең ничәү икәнегезне күрү түгел, теләсәм инә саплап, җый төгәм». Бу сүзне дә кагазга теркәделәр. Шул көннең иртәгесен үк Зөһрә карчык авырый башлады. Һәм барлы-юклы бер атна чамасы авырып яткач, үлеп тә китте. Сырты төзәлеп җиткән кешеләр ил ирке һәм халык газабы белән сату итмичә,
илгә нинди генә борчу килсә дә, бергә уртаклашып, саф намусы һәм керсез күңеле, ак күкрәге белән дөньядан үткән аксакал Миңлебайның актык төсмере булып торган бу карчыкның җиназасына барып олылап күмделәр. Кайсы бер шаянрак кешеләр «Газраил фәрештә Зөһрә әбине дә эзләп тапты ахры», диделәр. «Аңар мөгаен гыйбат писернең күзе тигәндер. Безнең газапларны күрсәтер өчен генә аны Ходай шушы көнгә чаклы саклаган икән», дип әйтүчеләр дә булды. Ләкин ул турыда иң дөрес сүзне Әкрәм карый әйтте. Үлмәктән калмак юк. Бу дөньяда һичбер нәрсә мәңге түгел. Барысы да фани. Бу аның үз гомерендә беренче һәм ахыргы мәртәбә әйтә алган бердән-бер фәлсәфи сүзе иде. Әйе шул, бу дөньяда һичбер нәрсә мәңге түгел. Патша да, аның түрәләре дә, законнары да, камчылары да. Мәүлә Колыга җәза фиркасы килеп, тикшерүләр башланасы көнне Таҗи белән Фәхри һич кемгә сиздермичә авылдан качып киттеләр. Алар җәзалау суктырулар дулкыны сүрелгәнче, күршедәге урыс авылында күпмедер вакыт яшеренеп яткач, берәр төрле эшкә яллану нияте белән тагын ара кузгалдылар. Ниһаять, кичке эңгер-меңгер төшкәндә, көне буе аяк өсте йөрүдән арып-талып, кечкенә генә бер татар авылына барып җиттеләр. Кыйшаеп утырган салам түбәле йортларның берсенең булдырында яшь кенә хатын басып торганын күреп, Фәхри: «Киленкәй, без мусафирларга чәй эчертеп чыгармассызмы икән?» – дип сорады. Хатын берни дә җавап бирмичә ишектән кереп югалды һәм бераздан яңадан кире әйләнеп чыкты да: «Әйдәгез керегез, Хода бәндәләре», – диде. Таҗи белән Фәхри аңа ияреп, чиста итеп җыештырылган өйгә керделәр. Түрдә тәрәзә янында олы яшьләрдәге бер хатын җеп эрләп утыра. Киез җәелгән сәке уртасында ике бала бик тәмләп катык ашый, сәкенең баш-башларында исә берсе яшь, икенчесе картрак кыяфәтле ике ир йөз түбән сузылып яткан иде. Булары ишектән керүчеләргә сүзсез генә башларын борып карадылар. Баягы яшь хатын кулына чиләк алып суга чыгып китте, ә олырагы кабасы яныннан торып самавар тирәсендә кайнаша башлады. Таҗи белән Фәхри юл капчыкларын ишек бусагасы төбенә идәнгә куйдылар да сәке читенә килеп утырдылар. «Арыгансыздыр, бераз хәл алыгыз», – дип куйды ирләрнең олырагы. «Рәхмәт», – дип җавап бирде Таҗи һәм сүз катучының йөзенә җентекләбрәк карады. «Инде йокларга да яткансыз диимме? Эшне бик иртә бетерәсез ахры». «Эшләсәң эш дөнья хәтле, ялкауланып ятуыбыз түгел, мәҗбүр булганга. Бөтен арка төткәләнеп беткән, кымшаныр хәлдә юк. Менә шуңа күрә ятуыбыз», – дип аңлатты яшьрәге. «Сезне дә читләтеп үтмәделәр алайса?» «Үтәме соң, көтеп тор. Бу сый бары куштаннар белән мулла мәзиннәргә генә эләкмәде». Сүз тукталып калды. Ул арада самавыр кайнап чыгып, сәкегә табын әзерләнде. Мусафирларны ашарга-эчәргә чакырдылар. «Арка төзәлер анысы», – дип тагын сүз башлады ирләрнең олырагы. «Авылда солдатлар калуы гына начар. Яз җитмичә алардан котылу юк инде. Бөтен авылның астын өскә китереп йөриләр. Ни теләсәләр шуны эшлиләр. Халыкның актык сарыгына, кәҗәсенә хәтле суя башап бетерделәр. Инде сыерларга да кул суза башладылар. Әле дә ярый, Аллаһы Тәгалә ул зубанилардан безнең йортны саклап калды. Юкса эшләр харап иде. Өебез кечкенә, җәмәгатебез дә ишле. Кая урнаштырасың аларны монда? Бердән-бер сыерыңны талап алсалар нишләрсең? Балаларга нәрсә ашатырсың? Байларга аларга хәсрәтләнер урын юк. Бер сыерын алсалар, икенчесе кала. Ә менә безгә кыйты булачак». Фәхри белән Таҗи аның сүзләренә баш кагып, җөпләп сөйләшмичә генә утырдылар. Хуҗаның хатыны түзмәде, иренең сүзләренә өстәп әйтте. Тәкый бабайның әнә башыннан чалмасын тартып алганнар да читәнгә сузып элеп куйганнар имеш. Инде хәзер шул чалманы йырткалап тегенгә моңа тоталар ди. Ә үткән төнне генә Ибәт абый кызын көчләгәннәр, – диде мич янында кайнашучы яшь хатын. «Аны гынамы, авылыгыздагы барлык кызларны мәсхәрә итеп бетерәчәкбез дип әйтеп әйтәләр ди әле тагын», – диде ирләрнең яшьрәге сүзгә катышып. «Монда хәзер янәсе без хуҗа, теләсә нәрсә эшлибез, ә сез җаныгыз исән калсын дисәгез, тыныгызны чыгарасы булмагыз дип әйтеп әйтәләр ди».
Шул вакыт ишек ачылып, өйгә озын буйлы, пөхтә киемле ниндидер бер кеше килеп керде. Ул сәлам биреп, ян сәкегә утырды да, битләрен сыйпаштырып дога кылгач һәм өй эче буйлап күзләрен йөртеп чыккач, «Хәлләр ничек, Биктимер? Саумы, Корбангали?» – дип хуҗаларга сүз катты. Аннары Таҗи белән Фәхригә таба борылып, «Кая юл тотасыз, егетләр? Авылыбызга исән-сау гына килеп җитә алдыгызмы?» – дип сорады. «Аллага шөкер, рәхмәт», – диде Таҗи. «Ерактан киләбез. Калага эш эзләп баруыбыз». «Ярый, ярый. Биктимер өендә мосафир кешеләр бар дигәч кенә керүем иде. Мәйтәм, берәр яңа хәбәр әйтмәсләрме, кереп чыгыйм әле». «Нинди яңа хәбәр булсын? Берни юк», – диде Таҗи. «Кая барсаң да бер үк яңалык», – дип өстәде Фәхри, сәкедә яткан егеткә ишарәләп. «Картлар сүзен тыңламагач шулай була ул», – диде яңа кергән кеше. «Нихәтле үгетләде үзләрен. Патша хәзрәтләре кушканны үтәргә кирәк. Баш тартсаң, барыбер көчләп үтәтәчәкләр дидек. Мулла абзый белән мәзин дә шуны ук әйттеләр. Тыңламадылар бит. Үзләренчә эш йөртәләр янәсе. Шуның аркасында, әнә, хәзер һәрбер йортта күз яше дә, ах ыру. Җитмәсә, бөтен авылга солдатлар килеп тулды». Шул рәвешчә тагын бераз сөйләнеп-сукранып утырганнан соң, ул саубуллашып чыгып китте. Аның артыннан ишек ябылуга, сәкедә яткан егет, яралары сызлауга да игътибар итмичә, урыныннан сикереп торды да, ачу белән сөйләнергә тотынды. «Менә нинди сатлык җан бит ул. Башта халыкны котыртып йөргән булды кабәхәт. Һәр урам чатында бугазын киереп, ассын, суйсын, без үз динебездән кайтмыйбыз, ата-баба динен ташламыйбыз», – дип әтәчләнде. Үзе ул арада астыртын гына конторга барып, кирәкле мәгълүматны биреп кайтырга да өлгергән икән. Тикшерүләр башлангач кына белдек. Ул да, аның күршесе дә, мулла мәзин белән куштаннар да, һәммәсе дә сан алу турындагы боерыкны үтәгән булганнар икән. Түрәләр аларны соңыннан башларыннан сыйпадылар, ә безне эскәмиягә яткызып, чыбык белән сыйладылар. Ничек кенә сыйладылар әле? Андый эт җанны буып бәкегә салсан да гөнаһ булмас. Андый куркыныч сүзләр сөйләмә, улым, – дип бүлдерде аны әнисе. «Тәрәзә төбендә берәрсе тыңлап торса, харап буласың бит. Әллә син аны монда тикмәгә генә керде дисеңме? Кытырган эт өере бит алар». Таҗи белән Фәхри бер-берсенә карашып алдылар. Чәй эчеп бетереп, табынны җыярга гына торганда, кинәт ишек яңадан ачылып, һәм өйгә ике солдат иярткән офицер белән староста килеп керде. «Паспортларыгызны күрсәтегез», – дип боерды офицер Таҗи белән Фәхригә. «Паспорт капчыкта иде, хәзер табып бирермен», – диде Таҗи тыныч тавыш белән. Һәм бүтәннәргә сиздермичә генә Фәхригә күз кысты. Алар икәвесе бер юлы ишек катында идәндә яткан капчыклары янына килеп, әйберләре арасында актарынгандай бер кыяфәт белән бераз чүгәләп тордылар. Аннары кинәт өй алдына атылып чыгып, ишекне тыштан келәсе белән бикләделәр дә, өйдәгеләр ыгы-зыгы килгән арада читән аша сикереп чыгып, тиз генә ындырга таба чаптылар. Шунда ук бөтен авылны мылтык тавышлар яңгыратты. Урамда солдатлар, хатын-кыз, алар артыннан бала-чага күренде. Мылтык тавышыннан өркегән каргалар, шәүкәләр, ояларыннан тузгып, шәрелди-шәрелди һавада очып йөри башладылар. Аларга төрле яктан ярсып-ярсып эт өргән тавышлар кушылды. Солдатлар да ындырлар ягына карап йөгерделәр. Алар артыннан кулларына күсәк-сәнәк тоткан бер төркем ирләр, сугылу җәзасыннан котылган авыл куштаннары иярде. Кич җитте. Урам чатларында, капка төпләрендә төркем-төркем булып җыелып торган хатын-кызлар, бала-чагалар таралышырга теләмәделәр. Һәммәсе бу вакыйганың ахырын, нәтиҗәсен көтте. Менә бер вакыт ерактан ындырлар артыннан гөжләгәндәй ниндидер тонык бер тавыш ишетелде. Бу тавыш торган саен якыная һәм көчәя бара иде. Ниһаять, авылга таба бер төркем кешеләр килгәне күренде. Икәвесе алданрак атлый, арттагылары аларны бер туктаусыз төрткәләп, типкәләп килә иде. Каравыл ие турысына җиткәч, төркем туктады. Каршы алучылар арасында басып торган сирәк сакаллы, симез битле һәм өстенә һәйбәт каматун кигән бер кеше алгарак чыгып старостага эндәште. «Ничек, Ибрай ага? Эләктердегезме асыл кышларны?» «Эләкми кая китсеннәр», – дип җавап бирде староста горур тавыш белән. «Бездән ерак кача алмаслар. Берсе әвенгә кереп утырган иде, икенчесе салам чүмәләсенә. Каршып маташтылар, көч белән алырга туры килде.
Шактый азапландык. Менә бу юлбасары бер солдатның бармагын тешләп чәйнәде. Юлбасар дигәне Таҗи иде. Аның өс-башы ертылып, тетелеп беткән. Фәхринең киеменнән дә чук-чук булып чүпрәк кисәкләре асылынып тора. Моның өстенә икәүсенең дә күз төпләре күгәреп чыккан, авыз-борыннары канаган, шешенгән. Кыскасы, алар кеше танымаслык кызганыч, мескен бер кыяфәттә иделәр. Симез битле баягы кеше Таҗиның йөзенә бик җентекләп карап торды да кинәт: «Җәмәгать, бу Мәүлә Кылы авылының Миңлебай карт малае ләбаса!» – дип кычкырып җибәрде. «Күптән яманаты чыккан Таҗи!» «Дөрес, нәкъ үзе!» – дип кушылды икенче берәүе. «Баядан бирле баш ватып торам, кайда күрдем икән мин бу таныш йөзне, мәйтәм? Чыннан да Таҗи икән ләбаса!» «Әйе, зур җинаятьчене эләктердек, становойны үтерүчене!» – дип аңлатты староста һәммәсенә. «Качып котылмакчы иделәр дә, булдыра алмадылар!» Таҗи белән Фәхрине, аяк-кулларын богаулап, шул ук төнне калага озаттылар. Ә становойга зур җинаятьчеләрнең тотылуы турында ашыгыч хәбәр белән атлы чапкын җибәрелде. Мөхаҗирләр. Сигезенче бүлек. Обжор командасының җәбер золымнары чиктән ашты. Бер генә йортта, хуҗалыкта да күзгә күренерлек терлек мал калмады. Сарык, сыерларга кадәр һәммәсе суелып ашалды. Орлыкка калдырыласы ашлык та шул ук солдатларны ашату өчен тотылып бетте. Чакырылмаган кунакларның комсыз теләкләрен канәгатьләндерү өчен кайбер ярлырак хуҗалыклар хәтта үзләренең кием-салым, каралты-кура шикелле нәрсәләрен дә сатарга мәҗбүр булдылар. Солдатлар күрше авылларга чыгып керү сылтавы белән крестьяннардан көн саен олаулар таләп итәләр. Атларны иртәдән кичкә кадәр кирәккә, кирәксезгә куалап, җикмәс хәлгә китерәләр, ябыктырып эштән чыгаралар иде. Боларга тагын бер бәла килеп кушылды. Утар талагында күрелгән зыянны крестьяннардан түләтү турында югарыдан боерык килде. Үтерелгән управляющий, становой һәм стражникларын гаиләләрен тәрбияләү бурычы да бунтта катнашкан авыллар өстенә йөкләнде. Иң ахырда теге вакытны бөтен авыл исеменнән Гәрәй морзага Әкрәм карый биргән вексель буенча акча түләүне таләп итеп, каладан язу килеп төште. Кыйналу-сугылулардан болай да соңгы чиккә җитеп алҗыган, каһәрләнгән халыкка бу хәлләр бөтенләй котылгысыз булып тоелды. Һәр кемне шомлы бер уй биләп алды. Бу обжор командасыннан ничек котылырга? Яңа салымнарны түләү өчен каян акча табырга? Кемнән ярдәм, мәрхәмәт сорарга? Патшага һәм олуг түрәләргә бирелгән прошенияләрнең берсенә дә әлегечә хәбәр килгәне юк һәм күрәсең, киләчәктә түгел иде. Халыкның өмете шулай кабыныр-кабынмас яңадан сүрелде. Төрле крестьян чуалышлары, кузгалышларыннан соң моңарчы ничек булган булса, хәзер дә авыл халкы үз алларына килеп баскан бу авыр мәсьәләне уртага салып үлчәп тикшереп карады һәм ниһаять озак сүз көрәштерү, шаулашулардан соң уртак бер фикергә килгәндәй булды. Төркиягә күчеп китәргә кирәк. Изге хәлифә җирендә тормыш яхшырак та, җиңелрәк тә булырга тиеш. Хәлифә үзенең мөселман кардәшләрен кыерсыттырмас. Шулай итеп, халыкның барлык теләк-омтылышлары бер максатка юнәлдерелде. Һәр кемгә хәзер котылу юлы табылгандай булып, бәхетле тормыш якын һәм мөмкин булып тоелды. Җил каякка иссә, шул якка борылучан 200 байлар, куштаннар һәм мулла-мәзиннәр халыктагы бу омтылышны төрлечә кыздырырга тырыштылар. Ә надан, тиз ышанучан мужик хәлифә илендә янәсе үзләрен көтәчәк бәхетле тормыш белән өметен канатландырып, хыял диңгезендә йөзде.
Базарда яки каравыл өендә, мәчеттә намаздан соң яки инешкә ат эчертергә төшкән җирдә, яисә табында ашап-эчеп утырганда сүз һаман шул бер мәсьәлә – Төркиягә күчеп китү турындагы мәсьәлә тирәсендә әйләнде. Яше-карты, олысы-кечесе – һәммәсе чит мәмләкәтнең хыялда гына туган сихри матурлыгы белән яшәде. Шуңа табынып һәм аңа гына бөтен өметен баглап, каһәрләнгән Россия җирен тизрәк ташлап китәргә ашкынды. Аларны бу кысыр хыялларыннан айнытырга сәләтле беркем дә табылмады. Ул арада күченүгә бәйле дәртләндергеч хәбәрләр көчәйгәннән-көчәя һәм ишәя бардылар. Күрше авыл сәфәр чыгарга әзерләнеп тә беткән ди. Фәлән авыл инде күченеп тә киткән икән. Хак булса, күчеп китүчеләргә бернинди тоткарлык булмаячак ди. Пашпортларны бик тиз бирәләр икән. Пашпортны теләгән кеше монда, теләмәгәне юлда җайлый ала икән. Кояшлы Төркия илендә аларны көткән шул иркен, мул тормыш турындагы хыял әйләнә-тирә чынбарлыгын әүвәлгедән дә битәр ямьсезрәк, котсызрак итеп күрсәтте. Кичерелгән җәбер-золымнар һәммәсе искә төшеп, кешеләрдә туган-үскән җирне ташлап китү теләге көчәйгәннән-көчәя бара иде. Сабан туйлары вакыты иде. Ләкин алдагы елларда бөтен халык катнашы белән үтә торган бу күңелле язгы бәйрәмдә быел бик аз кеше катнашты. Алары да башлыча күченеп китәргә җыенучылар түгел, бәлки бүтәннәрне күченергә өндәп үгетләп тә үзләре монда калучылар иде. Күпчелек исә бәйрәме ниенә карамый, бөтен дөньясын онытып, ерак сәфәргә әзерләнә иде. Хөкүмәт күченеп китүчеләргә тоткарлык итмәячәк дигән озын колак хәбәре тора-бара чыннан да дөрескә чыкты. Бу турыда күченү шартларын белешер өчен калага барган илчеләр кайтып сөйләделәр. Алар Казанда бер хаҗи янында булганнар икән. Хаҗиның әйтүенчә, Одессада бик күп мөселманнар яши ди. Һәм алар күченеп китүчеләргә паспорт алуда булышырга ярдәм итәргә вәгъдә биргәннәр. Ә хаҗи үзе ул Одесса мөселманнары белән нык бәйләнештә тора икән ди. Аллага тапшырып юл хәстәрен күрә торсыннар, дип әйткән ди хаҗи. Сәфәр кузгалу белән мин Одессага телеграм сугармын, дигән ди. Анда аларны бик хөрмәтләп каршы алырлар һәм озатып җибәрерләр, дигән ди. Мондый хәбәрләр ишетелгәч, халыкның шатлыгы эченә сыймады. Халык шау килде. Тизрәк җыенып бетәргә кирәк. Үзебезнең мөселман мәмләкәтенә китәбез. Җитәр, патша түрәләренең җәбер-золымына күп түздек. Яңа җирдә тормышыбыз тыныч, тамагыбыз тук булыр ичмасам. Күңелләре күтәрелгән кешеләр үз тормышларында туачак мөһим бу үзгәреш таңын әнә шулай куанып тәбрикләделәр. Мулла мәзин һәм куштаннар исә аларның сүзләрен җипләп, китүчеләргә яхшы теләкләр теләделәр, хәер-фатихаларын өләштеләр. Шул ук вакытта үзләре җайлап-ипләп кенә җирләрен сукалап чәчтеләр. Менә ниһаять сәфәр чыгар көннәрдә якынлашты. Беренче булып аз җәмәгатьле гаиләләр кузгалырга булды. Ишле гаиләле хуҗалыклар юлга көзен чыгачак иде. Байлар белән куштаннар да уңышны җыйгач без дә әзерләнә башларбыз, Аллаһ боерса, дип юл чыгу вакытын җәй ахырына күчергән булдылар. Авылда мал-мөлкәт сату ыгы-зыгысы башланды. Йортлар, каралты-кура, чәчүлек җирләр, сакланып калган мал-туар, хуҗалык кирәк-яраклары барысы да сатуга тәкъдим ителде. Сатучылар күп, ә алучы аз булганлыктан бәяләр бик тиз түбән тәгәрәде. Авылның бары иң ярлы катлавы, чыптачылар белән чабатачылар гына сату алу ыгы-зыгысына катышмадылар. Аларның беренчедән сатар әйберләре юк. Икенчедән, ерак сәфәргә чыгарлык акчалары булмау сәбәпле, кая да булса китәргә җыенмыйлар иде. Башкалар кебек үк суктырылып, истән язган хәлендә өенә озатылган Миңлебай Сафасы бик озак авырып ятты. Аркасындагы канлы яралар бер туктаусыз әрнеп яна, кымшанган саен энәләр белән чәнечкәндәй авырттырып сызландыра, ыңгыраштыра иде. Хатыны Саҗидә дә иренең бу хәлен авыр кичерде. Ул кулыннан килгәнчә Сафаның газапларын җиңеләйтергә тырышты һәм җан ачуы белән түрәләрне, солдатларны сүкте. Шул ук вакытта аның күз алдында тагын да зуррак борчу михнәтләр вәгъдә иткән шомлы киләчәк шәүләләнде.
Авылда торган солдатларның иген басуына ябырылган саранчадай тиздән саклыктагы бөтен азык-төлекне кырып-себереп ашап бетерәчәге көн кебек ачык иде. Җитмәсә, утар талаудан күрелгән зыянны каплау һәм үтерелгән түрәләрнең гаиләләрен тәрбияләп яшәтү өчен һәркемгә яңа салымнар салыначак ди. Шуннан соң ни көтәргә кала? Гомер буе тир түгеп, бөртекләп торгызылган хуҗалык инде таркалып бара. Алда карачкыдай бөлгенлек, ачлык тешен ыржайтып тора. Юк, ниндидер чара күрергә кирәк. Бәхеткә ирешү өчен ниндидер башка юл табырга, эзләнергә, көрәшергә кирәк. Саҗидә күңеленнән әнә шундый уйлар кичерде. Һәм хәлифә җиренә күченеп китү турында имеш-мимеш тарала башлагач та, һич шикләнмичә китү фикерен яклаучылар ягына кушылды. Ул да башкалар кебек үк ерактагы изге хәлифә җирендә үзләрен көткән матур, бәхетле тормыш турында хыялланды. Һәм шул хыяллар өермәсе эчендә тәмам исереп, үзенең ирен ничек тә шунда китәргә күндерергә тырышты. Сафа башта карышып маташты. Андый зур эшкә уйламыйча гына тотынырга ярамый. Монда бөтенесен югалтып, анда да берни тапмый калсак нишләрбез, диде. Саҗидә һаман үзенекен куәтләде. Без икебез дә, Аллага шөкер, яшь, таза, эштән курыкмыйбыз. Мондагыдан да яманрак булмас. Анда әйбәт кенә тормыш кырып җибәрәбез, Алла боерса. Кешеләр китә ич. Безгә дә куркырга кирәкми, тәвәккәллек, Сафа. Шулай кызып-кызып дәлилли торгач, Сафа күнде. Һәм ерак сәфәргә әзерләнә башлады. Йорт 100 сумга күрше авылның бер чирмешенә сатылды. Бәхете бар икән бу Әхмәт Сафаның. Өтек кенә өенә 100 тәңкәне каерды, диеште авылдашлары. Сафа үзенең аты белән сыерын да чагыштырмача яхшы гына бәягә сатып җибәрде. Ерак авылдан килгән бер кеше алар өчен төп-төгәл 50 сум чыгарып бирде. Аның каравы, хуҗалыктагы башка әйберләр, чәчүлек һәм каралты кура бик очсыздан китте. Мәсәлән, уҗым җире юк кына бәягә Сафаның үз абыйсы, Вафа куштан кулына күчте. Каралты кураны бик кыстата мәзин сатып алды. Бу черек каралты нәрсәгә миңа? Утын итеп яксаң гына инде, дип сөйләнде ул. Башка чыккан улы өчен сука, тырма, дирбия ише хуҗалык әйберләрен сайларга килгән умартачы Гыймадый картта бик озак сатулашып маташкан булды. Миңа юньлерәк бәягә дә бирмәкчеләр иде. Мәрхүм Миңлебай кордаш хакына гына алуым инде. Улыма үз байлыгымнан да өлеш чыгара алган булыр идем, диде ул. Мал-туарны мәрхәмәт йөзеннән Шәмси мулла белән Фәйзулла староста үзара бүлештеләр. Авылның башка куштаннары йорттагы бүтән калдык-пыстык әйберләр өчен үзара кычкырыша талашсалар да, бик зур яхшылык эшләгән кешеләр сыман Сафага тиеннәр сузып, йыламсык тавыш белән аның алдында акланып маташкан булдылар. Сиңа ярдәм булсын дип кенә алуыбыз. Юкса буларның безгә бернигә кирәге юк. Көзен үзебез дә юлга чыгасы ич. Барыбер бушка калдырып китәргә туры киләчәк. Шулай әкренләп бар әйбер сатылып бетте диярлек. Бары 40 тайга гына Сафа бик озак ия табалмый азапланды. Очсызга бирәм дисә дә баш тарттылар. Ахырда Сафа күршесе Гыйбадуллага егылды. Булмаса, син алып җибәр 40-мны күрше, дип тәкъдим итте ул. Нәрсәгә кирәк ул миңа? Дип каршы төште күршесе. Көзен үзебезгә юл чыгар вакыт җиткәч, кая куярмын мин аны? Аңардан башка да сатасы әйбер күп булыр әле. Анысы хак, Гыйбадулла туган. Дөрес сүзгә җавап юк. Шулай да минем хәлне дә аңла инде син. Кая барыйм мин ул 40-мны ияртеп? Кул аягым бәйле бит шуның аркасында. Сиңа ничек тә бер җай чыгар әле? Бәлкем, калага малыңны сата барырга туры килер. Шунда 40-мны да алырсың. Бер игелегең булыр ичмасам. Аның өчен Ходай үзеңә 1000 белән кайтарыр. Булмастай эшкә үгетләмә, Әхмәт Сафа күрше. Аннан акчам да чамалы. Син әнә мулла абзыйга әйтеп кара. Ул алмасмы? Аңарда булдым инде мин, диде Сафа. Алмыйм, дип кырт кисте. Алла хакы өчен күршеңне бәладән коткар инде, бөтен ышанычым синдә. Кыйбат та сорамыйм лабаса. Акчам булса шәт алганда булыр идем. Юк бит, юк. Шулай да күпме сорыйсың? Кышын базарда 10 тәңкә биргәннәр иде дә. Очсыз сынып риза булмадым. Хәзер билгеле бәяләр андый түгел инде.
Әйдә, 5-не бир алайса. Акылың алтын икән, 5 тәңкә. Беләсеңме, хәзергесе заманда 5 тәңкә ни дигән сүз ул? Беләм, күрше, беләм. Ул тәңкәләрнең бәясен үз бөкремдә татып беләм. Тик менә бөтенесе сатылып бетте дигәндә генә ярты елда туктап каласы килмәгән иде. Анысы синең эш. Әммә ләкин 5 тәңкәгә синнән ул 40 беркем дә алмаячак. Андый бәяләр юк хәзер. Безнең Сөләйман кода әнә 5 тәңкәгә сыер кадәр сыер сатып алды. Минем үземә дә 5,5-га җиккән ат бирделәр. Синең 40 колың гына бит әле. Кая аңа 5 тәңкә? Соң киләсе язга ул да җикмә ат булачак лабаса. Язга хәтле әллә без бар, әллә юк. Анысын белеп булмый. Әйдә, 1 тәңкәгә күн, алам. Сафа бөтенләй аптырап калды. Бер яктан Гыйбадулла хаклы. Хәзер бәяләр шундый түбән тәгәрәгән заманда 5 тәңкәгә чыннан да савым сыер яки ат сатып алып була. Ә икенче яктан 40 өчен 1 тәңкә бирү күрәләтә алдау, мыскыллау дигән сүз иде. Андый бәягә сатканчы 40-ны берәр фәкыйрь кешегә садака итеп бирү яхшырак булачак иде. Сафа беравык уйланып торды да: "Алайса, менә сиңа соңгы сүзем. 3 тәңкәдән дә кимгә бирмим", диде. "Юк сүз сөйлисең, Сафа. Әйттем ич инде, сиңа андый бәяне беркем дә бирмәячәк, шулай ук мин дә бирмим." "Ярар, килешик 2 тәңкәдән. Теләмисең икән, берәрсенә тотам да бушка бирәм", дип куйды Сафа һәм кырт борылып капкага таба юнәлде. "Ярый, нишләмәк кирәк? Синең хакка килешми булмас инде", дип туктатты аны Гыйбадулла. "Мә, 2 тәңкәңне ал да 40-ны алып кер әйдә. Кыйммәтрәк булды булуын, тик нишлисең инде синең белән? Күрше хакы, Алла хакы дигәндәй, сине рәнҗетергә күңел тартмый. Изге хәлифә җиренә барып урнашкач, безне дә хәер-дугагыздан калдырмагыз." Сафа 2 сум акчаны алды да чыгып китте. Кайтышлый ул тал чыбыгыннан үрелгән зур кәрзин күтәреп өйдән чыгып килүче Саҗидәне очратты. Кәрзингә оялары белән каз бәбкәләре һәм тавык чебиләре тутырылган иде. Сатып алырдай кеше табылмаганлыктан, Саҗидә аларны Әкрәм карый җәмәгате Җиһан абыстайга садакага илтеп кайтырга дип чыккан иде. Сатыласы әйберләр сатылып, алып барыласылары барысы да төйнәлеп, кузгалып китәсе генә калды дигәндә, кинәт Мәүлә колыга Сафаның 2нче хатыны Хәтирәнең әтисе такта яручы Керпе Сәлим кайтып төште. Гадәттә, аз сөйләшүчән, сабыр холыклы Сәлим карт бу юлы бик ачулы күренә иде. Ул өйгә килеп керүе белән үк кызып-кызып киявен ачуланырга тотынды. Күченеп китүнең мәгънәсезлеге турында озаклап дәлилләгәч, Сафа белән Саҗидәгә янап: "Карагыз аны, моның азагы яхшы булып бетмәячәк. Үз башыгызга бәла алырга йөрисез", диде. "Шуны аңлагыз, яхшы, таза яшәү һәр кемнең үзеннән. Хәлифә җирендә бөтенесе алда гөл булыр дисезмени? Анда да мондагы шикелле байлар, түрәләр бар ич. Җелегегезне суырырлар әле алар. Шулай булгач, нигә дип анда китергә? Тазалык-саулык булганда, беләгеңдә көч-җигәр ташып торганда, монда да дөнья җимертеп яшәргә була бит." Сәлим карт тимердәй нык йодрыкларын һавада селкеп сүзен дәвам итте. "Менә ул минем туйдыручым. Бу кулларым исән булганда, миңа бернинди хәлифә җиренең хаҗәте юк. Көн-төн эшлим, аның каравы тамагым тук. Дөрес, дөнья алда гөл дә булмый. Кайчак очны очка ялгый алмаган чакларда була. Нишләмәк кирәк? Тешен кысып булса да түзәргә, заманалар җиңеләйгәнне өмет итеп яшәргә туры килә. Һәр хәлдә хәлифә җирендә мондагыдан җиңелрәк булмаячак. Кояшы да, ачлыгы да һәр җирдә бер төсле." Сафа белән Саҗидә Сәлимнең сүзләрен таң калып тыңладылар. Ерак ил турындагы матур хыяллары кисәк кенә сүрелеп калгандай булды. Киләчәктә инде әвәлгечә якты нур эченнән балкып күренми башлады. Әгәр дә Сәлим Мәүлә кылыга бераз алданрак кайтса, ул ихтимал кияү белән Саҗидәне күчеп китмәскә күндерә дә алган булыр иде. Әммә хәзер соң иде инде. Мал-мөлкәт сатылган, әвәлге тормыш көе бозылган, юл әйберләре һәммәсе төйнәлеп, әзерләп куелган. Йортта да инде яңа хуҗа хакимлек итә.
Бер уйланган уйдан хәзер кире кайту һич мөмкин түгел иде. Күрәм, сез уегыздан кире кайтасы түгел ахры. Ярар алайса, китә бирегез. Әммә Хәтирә монда калачак, дип кырт кисте карт керпе. Ничек инде ул алай? Шулай, әйттем ич, Хәтирә монда кала, бетте китте, артык сүз айтып торасы юк. Сафа белән Саҗидә мондый карарны һич көтмәгәннәр иде. Хәтирә үзе дә аптырый калды. Аннары алар өчәүләп Сәлим картны үгетләргә тотындылар. Ләкин тегесе үз сүзеннән нык торды. Ахыр чиктә Сафа үзенең ирлек хокукларын ярдәмгә чакырып, үз хатынымны мин теләсә кая алып китә алам дип, төрлечә дәлилләр китереп карады. Әммә алары да Сәлим картка тәэсир итмәде. Ул әйтерсең Сафаның сүзләрен ишетми дә иде. Син нәрсә һаман гел бер сүз чәйнисең? Хатын да хатын имеш. Хәтирә сиңа хатын булса, миңа ул үз кызым. Синеңчә, мин аны күрәләтә ач үлемгә чыгарып җибәрергә тиешмени? Сезнең анда барып ничек урнашасыгыз билгеле түгел бит әле. Хәтирәнең вакыты шундый. Аңа тынычлык кирәк. Әллә инде шуны да аңламыйсызмы? Картның соңгы сүзләре Сафа белән Саҗидәгә салкын су койгандай тәэсир итте. Авылдагы чуалышлар, күченү мәшәкатьләре ыгы-зыгысында алар Хәтирәнең йөкле булуын һәм аны ерак юлга алып китү-китмәү турында ныклап уйларга кирәклеген ничектер истән чыгарганнар иде. Хәзер Сәлим карт әйткәч, алар икесе бер юлы Хәтирәгә таба борылып карадылар. Чыннан да, Хәтирәнең гәүдәсе күзгә күренеп үзгәрә, калыная, түгәрәкләнә башлаган иде. Оялчан, басынкы табигатьле Хәтирә үзе дә әтисенә каршы нидер әйтмәкче булган иде дә, тегесе аны шундук сүзеннән бүлде. Тыгылма, синең эш түгел. Монда каласың дигәч, монда каласың. Бетте китте. Беркем дә картны күндерерлек бүтән дәлил таба алмады. Һәм аның карары белән килешергә туры килде. Шактый озакка сузылган күңелсез тынлыктан соң Саҗидә үзенең иренә таба борылды да: Сәлим абзый дөрес әйтә. Хәтирәне чынлап та үзебез белән алырга ярамас. Әйдә, әлегә монда калсын, диде. Яңа җирдә урнашып, тормышны җайлап җибәргәч, син аны кайтып алып килерсең. Ул вакытта инде бала да үсә төшкән булыр, Алла боерса. Саҗидә янә Хәтирәгә таба борылды. Син дә без юк дип артык бетеренмә. Сабырыңны җыеп Сафаны көт. Юлы кыен, ерак бәлкем кайтып та булмас, дип куйды Сафа. Юк, кайтасың, Сафа. Барып төпләнгәч тә Хәтирәне алырга кайтасың. Хәер, мин үзем дә аны алырга кайтырмын әле. Ерак юлдан курыкмыйм мин. Сәлим абзый, Хәтирәне безнең белән җибәрерсең бит? Кайчан җитәр әле ул вакыт? Алдан юрап куясы юк. Вакыты җиткәч күз күрер. Хәер, ул чакта инде без синнән сорап та тормабыз. Бер-беребезгә шул хәтле ияләшеп беткән идек. Аерылгач бик кыен булыр инде. Ниһаять, күченеп китүчеләрнең беренче төркеме кузгаласы көндә килеп җитте. Сандыклар, төенчек, самавыр, бала бишекләре төялгән олаулар караваны бөтен авыл буена сузылды. Инешенең һәрбер борылышы, тугае, ярларындагы һәрбер агачы, куагы, юл буйларындагы һәрбер ташы, түмгәге элек-электән таныш һәм кадерле булган туган җирне ташлап, крестьяннар ерактагы чит-ят илгә карап юл тоттылар. Авылда калучы бар халык аларны озата чыкты. Басу капкасын узгач, азан әйтү өчен кәрван бераз тукталып торды да, яңадан юлын дәвам итте. Китүчеләргә кардәш тиешле кешеләр кәрванны күрше авылгача диярлек озата бардылар. Саубулашканда һәр ике якта да күп күз яше түгелде. Һәм озатучыларның китүчеләргә бәхетле юл, яңа җирдә шатлыклы тормыш һәм якын киләчәктә күңелле очрашу теләп кычкырган тавышлары әле бик озак һавада яңгырап торды. Хәтирә ерагая барган кәрван артыннан моңсуланып карап калды. Аның колагына әле һаман Саҗидәнең юатып әйткән йомшак сүзләре ишетелеп торгандай булды. Яман сулама, Хәтирә. Матур, таза бер кыз бала тап безгә. Сафаны көт. Әкрәм карый белән Җиһан абыстай сәфәр чыгучыларга үзләре дә кушыла алмаулары өчен бик үкенделәр. Көз көне кузгалырга тиешле кешеләр арасында да беренче партия белән китүчеләргә көнләшеп караучылар булды.
Бары мулла мәзин халкы куштаннар гына кайгырышмадылар. Алар әле күптән түгел генә күченү турында авыз сулары корытып сөйләнеп йөргән булсалар да, хәзер авылдагы бу ыгы-зыгыларга көлеп кенә карыйлар иде. Газаплы юл шактый күп вакытны алды. Ниһаять, мөхаҗирләр һәммәсе исән-сау килеш Казанга барып җиттеләр һәм берничә товар вагонына төялеп Одессага юл тоттылар. Одессада мөселман мөхаҗирләренә һәм хаҗга баручыларга ярдәм күрсәтү буенча махсус контора бар иде. Аның хуҗасы Ибраһим Әдегәев дигән кеше әлеге вакыйгаларга кадәр берничә көн элек Казаннан шушындый эчтәлектәге бер телеграмма алды. 200 баш куй озатылды. Каршы алыгыз. Алыш-биреш тәмамлану белән миңа тиешле өлешне җибәрегез. Иртәгә тагын озатам. Әхмәт Шәйдәшев. Ул арада мөхаҗирларны төягән поезд яшелләнә башлаган болыннар һәм урманнар аша әкрен генә көньякка үрмәләде. Вагоннарда бер-берсенә сыенышып утырган кешеләр хыял диңгезендә йөзәләр иде. Паровозның һәрбер кычкыртуы аларны тагын да дәртләндереп җибәрә. Оҗмахтагыдай бәхетле тормыш вәгъдә итүче хәлифә җиренә һаман саен якынлаштыра бара кебек иде. Авылда калучылар исә бу вакыт җыенга әзерләнәләр иде. Күченеп китүчеләр хисабына үз дәүләтләрен арттырып, байып калган куштаннар җыен бәйрәмен аеруча бер җанлылык, дәрт белән каршыларга җыеналар иде. Мөхаҗирләр. Тугызынчы бүлек. Төрле тикшерү йортлары буйлап, берсеннән икенчесенә күчереп азаплый торгач, Таҗи белән Фәхрине ниһаять төрмәгә китерделәр. Зур ишек алдының түрендә 2 катлы, шыксыз, соры биналар тезелгән. Тышкы күренешләре белән алар Россия империясының башка казна йортларына, казармаларга, суд яки хастахана биналарына охшаганнар иде. Тынчу һавалы, юеш, озын коридор бинаның һәрбер катын 2гә бүлеп тора. Коридорның буеннан-буена 2 яклап камера ишекләре тезелеп киткән иде. Караңгы чырайлы дежур надзиратель яңа тоткыннарны китерүче конвоир биргән кагазны алып укыды да, Фәхри белән Таҗига ис китмәүчән битараф күз карашы ташлап алды. Аннары борын эченнән генә нидер мыгырдый-мыгырдый икенче катка алып менә торган баскычка таба юнәлде. «Нәрсә катып калдыгыз? Минем арттан атлагыз!» дип кычкырды ул кинәт артка борылып. Конвоир һәм тоткыннар аның артыннан иярделәр. Таш басмаларга баскан аяк тавышлары бөтен бина эченә яңгырап таралды. Икенче кат коридоры буйлап, 1-2 адым үткәч тә надзиратель туктады һәм янәшәдәге камера ишегенең кечкенә тәрәзәсе аша эчке якка карады. Аннан да аңа берничә пар моңсу күз текәлгән иде. Бу хәл надзирательгә ошамады күрәсең. Ул кулындагы авыр ачкыч бәйләме белән ачулы селтәнеп эчтәгеләргә: «Нәрсә күзләрегезне акайттыгыз? Аю күрдегезме әллә?» дип кычкырды. Камера эчендәге тоткыннар ишек яныннан шундук артка чигенделәр. Надзиратель ишектәге тәрәзәчекне яңадан каплады да ачкыч бәйләменнән үзенә кирәкле ачкычны эзли башлады. Таҗи белән Фәхри күзләрен бер ноктага төбәгән хәлдә, күңелсез кыяфәттә надзирательнең аркасы ягында кымшанмыйча басып тордылар. Бу минутта аларның күңелендә чыгар җай таба алмыйча хәсрәтле дулкыннар өермәсе бөтерелә иде. «Ягез, кадерле кунаклар, рәхим итегез!» – диде надзиратель, мыскыллы елмаеп, һәм берәр кеше генә үтәрдә итеп камераның ишеген ачты. Башта Таҗи, аннары Фәхри шул ярым ачык ишек аша кысыла-кысыла эчкә керделәр. Ишек нәүбәттәге 2 корбанын иректән мәхрүм итеп яңадан шапылдап ябылды. Таш стена, асфальт идән, кайдадыр түшәм астына ук күтәртеп тишелгән төннек сыман тимер рәшәткәле кечкенә тәрәзә,
Идән уртасында пычрак зур өстәл һәм ишек төбендә почмакта сасыис аңкытып торган тәрәт чиләге, Таҗи белән Фәхринең камерага кергәч беренче күргән нәрсәләре менә шулар булды. Бераздан аларны камерадагы бүтән тоткыннар чолгап алды. «Егетләр, тәмәке бармы?» – дип сорады арадан берсе. «Тартмыйбыз». «Ә ипиегез?» «Ипи дә юк», – дип җавап бирде Таҗи. «Бирегә нәрсә өчен килеп эләктегез соң?» Таҗи бары кулын гына селекте. «Нәрсә өчен икәнен үзебез дә төшенә алмыйбыз», – диде Фәхри сүзгә кушылып. «Авылыбызда бунт булды. Солдатлар китереп, һәммә кешене суктырып үч алдылар. Ә безне менә зинданга. Эх, мин анда булган булсам, шайтан алгыры. Күрмәгәннәрен күрсәтер идем ул кабахәтләргә!» – дип кычкырды бүренекедә йылтыр күзле бер татар егете. «Алай кызма әле син, егет. Каян беләсең, бәлкем без дә кул кушырып ятмаганбыздыр», – дип куйды Таҗи. «Ул чакны сүз башка. Алайса бик шәп булган. Юк өчен генә килеп эләкмәгәнсез димәк». Таҗи егеткә җавап бирергә өлгермәде, камераның аргы очында ниндидер шау-шу күтәрелде. Төрле халык утыра иде монда. Күпчелеге тикшерү астындагы тоткыннар иде. Арада ярты гомерләрен төрмәдә уздырганнары да юк түгел. Андыйлар иреккә чыгып җитәр-җитмәс борын яңадан төрмәгә эләгүләре аркасында зиндан тормышына ияләшеп беткәннәр һәм гадәттә төзәлмәс җинаятьчеләргә әверелгәннәр иде. Дөрес, алар төркемендә берәр юк гаеп өчен беренче тапкыр төрмәгә эләккән алаканатлар да очраштыргалый. Ләкин алар да тәҗрибәле остазлары йогынтысында тиз арада шундый ук башкисәрләргә әйләнәләр иде. Холкы табигатенә карап, һәрбер тоткын төрмәдә үзен төрлечә тота. Берәүләр көннәр буе ләм-мим дәшмичә уйланып утырырга ярата, яки вакытларының күп өлешен йоклап уздыра. Икенче берәүләр киресенчә, үзләрен кая куярга белмичә, тимер читлеккә ябылган җанварлар сыман почмактан почмакка арлы-бирле йөренә, куллары канаганчы таш стенаны тырный, яисә йодрыклары белән бикле ишекне төяргә тотына. Кай вакытларда исә әрәмгә киткән яшь гомерләре өчен көенүдән түзә алмыйча һәм ирекле тормышларын сагынып, бер-берсенең җилкәләренә менеп басалар да, түшәм астындагы кечкенә тәрәзәнең тонык пыяласы аша урам якка күз төшереп алырга тырышалар. Ә инде камераның берәр почмагында бәхәс яки якалашу башлана калса, һәммәсе дә шунда чаба. Менә хәзер дә түрге почмакта күтәрелгән шау-шу тоткыннарның игътибарын үзенә җәлеп итте. Алар Фәхри белән Таҗиның үзләрен генә калдырып, дәррәү шул почмакка ташландылар. Анда бер төркем ат караклары кулдан ясалган карта белән очко уйныйлар иде. Тоткыннардан бер чуваш үзенең иртәгә аласы икмәк паёгын бер татарга оттырган икән. Ә ул икмәк татарга хәтле икенче бер урыс кешесенә оттырылган була. Менә шуннан бәхәс башланып китә. Татар да, урыс та һәрберсе үзен генә хаклы санап, чувашның икмәген дәгъвалый башлый. Бәхәскә башка тоткыннар да кушыла. Күпчелек урыс ягын каерганга, бу урыс Семен атлы тоткын, батырайып китеп, әлеге татарга берне тамызып та ала. Тегесе дә каушап калмый, үз нәүбәтендә аның өстенә ташланып, аны идәнгә егып сала да тешләре белән бугазына ябыша. Шулай итеп, чын-чынлап сугыш башлана. Башка тоткыннар әлеге сугыш чукмарларын аерырга тырышып карасалар да, моңардан берни дә чыкмады. Киресенчә, шау-шу көчәя генә төште. Ярсып-ярсып кычкырган сүгенү тавышлары камера эчен дер селкетте. Шул вакыт кинәт ишек ачылып китте һәм камерага кораллы ике надзиратель килеп керде. Ишек келәсе ничек шалтырамыйча ачылды да, ачкычлар чыңлаган тавыш ничек ишетелмәде. Бу турыда тоткыннар бөтенләй абайламыйча калдылар. Надзирательләр күренүе аларны шундук шып булырга мәҗбүр итте. Надзирательләр эшнең асылын сораштырмыйча ук аңлап алдылар. Идәндә өмәкләшкән кешеләр арасыннан әлеге чувашны татар һәм урыс тоткынын җилтерәтеп торгыздылар да төрткәли-типкәли карцерга алып чыгып киттеләр. Бераздан төрмә коридорында сакчыларның «Дежурныйлар, әбәткә әзерләнегез, әбәткә!» дип кычкырып узган тавышлары ишетелде. Сәләмә киемле ике тоткын өстәл өстендәге зур мискиләрне эләктереп ишек янына барып басты. «Хәзер үзегезгә юынтык су алып киләбез, әзерләнеп торыгыз, йолкышлар!» дип шаяртты берәүсе. Икенче берәү: «Әнә анда тәрәт чиләге дә мөлдерәмә тулган. Кем түгеп керә?» дип кычкырды.
Кем булсын, яңа килгәннәр билгеле. Аларга да бераз күңел ачарга кирәк ич, дип дәррәү күтәреп алды башкалар. Таҗи белән Фәхри бу сүзләрнең үзләренә карата әйтелгәнен аңлап, һич нинди ризасызлык, каршылык күрсәтмәстән, авыр тәрәт чиләгенең тишекле колакларына озын таяк кигезделәр дә, шуның ярдәмендә аны җилкәләренә күтәрделәр. Ике тамчы су кебек бер-берсенә охшаган күңелсез, эч пошыргыч көннәр башланды. Таҗи белән Фәхри төрмә тормышының мондый ялыктыргыч бер төрлелегенә бик озак ияләшә алмый азапландылар. Ниһаять, көннәрдән бер көнне кораллы конвой сагы астында аларны округ суды тикшерүчесенә сорау алырга китерделәр. Алгы бүлмәдә шактый озак вакыт көтеп утырганнан соң Таҗины кабинетка чакырдылар. Бүлмәдә язу өстәле янында ялтырап торган такыр башлы, алтын кысалы күзлек кигән тикшерүче утыра. Тылмач вазифасын үтәүче икенче берәү тузгак кара чәчле казак кешесе, ап-ак тешләрен ыржайтып, аның янәшәсенә баскан иде. Тикшерүче өстәл янына килеп туктаган Таҗига күзләрен күтәреп карады да, рәсми кагыйдә таләп иткән берничә сорау бирде. Аннары турыдан-туры төп мәсьәләгә күчте. Становой белән стражникларны үтерүче синме? Юк, мин түгел. Алайса үтерүчеләрнең исемнәрен әйт. Бу эштә бөтен халык катнашты. Становойга беренче булып син суктыңмы? Юк. Алайса кем беренче булып сукты? Күргәнсеңдер бит. Күрмәдем. Без аны бөтен халык белән бергә чолгап алдык. Авылга гаскәри отряд килеп төшкәч, ни өчен качып киттең? Бәлким шуны аңлатып бирерсең. Мин качып китмәдем. Мин берәр хезмәткә ялланырга дип кенә авылдан чыгып киттем. Офицерга ни өчен паспортыңны күрсәтмәдең? Безгә билгеле бит. Офицер паспорт күрсәтүне сорагач, син һәм синең иптәшең шундук кача башлагансыз. Минем паспортым юк иде. Эш эзләп читкә китәргә булгач, паспорт алу турында ни өчен алданрак кайгыртмадың? Ул чакта кемдә паспорт кайгысы булсын? Түрәләр үзләре дә төрлесе төрле җиргә качып беткән иде. Качып беткән иде дисең алайса. Ярар, бар чык. Таҗидан беренче сорау алу шуның белән тәмам булды. Аннары кабинетка Фәхрине керттеләр. Ул да Таҗи белән алдан сүз куешканча тикшерүчеләрнең сорауларына бер үк төрле җаваплар бирергә тырышты. Атна-ун көннән Таҗинын бер ялгызын гына чакырдылар. Бу юлы да ул тикшерүче сораганнарга бик саран җавап кайтарды, яки күрәләтә ялганлады. Ул хәтта үзе сөйләгәннәргә тикшерүчене ышандыра алдым дип, эчтән генә сөенә дә башлаган иде. Әммә әлеге тылмач казах татарча язылган ниндидер хатны кычкырып укырга керешкәч, Таҗиның аркасы буйлап салкын бер кымырҗык йөгереп узды. Хатның эчтәлеге түбәндәгечә иде. Без ошбу нәмәгә кул куючылар. Казан вилаяты, Казан нахиясе, Мәүлә Кылы кариясе мөселманнары, улуг падишагыбызның мәрхәмәтле ва тугрылыклы түрәләренә шуны таныклыйбыз. Мөхәммәд Салих улы Таҗетдин Миңлебаев безгә үзенең инсафсызлыгы ва әдәпсез гадәтләре белән күптән мәгълүм адәмдер. Ул кария безнең мөхтәрәм картларына гына түгел, үзенең газиз ата-анасына да балачактан үк михербансыз булып, аларны тупас, дырфа сүзләр белән җафа чиктереп үсте. Келәт амбарлар басып, җиләк-җимеш, алма бакчаларында угрылык кылып, әлхасил, күзе төшкән һәрбер нәрсәгә угры кулын сузып, күрше күләннәренә күп зыян ва тынычсызлык китерәдер иде. Бала-чага аның шуклык, усаллыкларыннан һәмишә җимерек авыз ва борын белән йөридер иде. Гынахлы булудан курыкмыйча әйтәбез ки, инде ул чакта ук аның угры, юлбасар булып үсәчәге тәмам мәгълүм иде. Олыгайган саен ул үзенең ошбу гадәтләрен, угрылыгын ташламады. Картлар, өлкәннәр сүзен әвәлгечә тыңламыйча, яхшылыкка өндәп әйтелгән үгет-нәсихәтләргә көлеп каравында дәвам итте. Тагын шул мәгълүм булсын, ул безнең хатын ва кызларыбыз белән әдәпсез кыланадыр, яшьләребезне бозык юлга өстеридер. Аның иң яраткан кәсебе халыкны, безнең падишагыбыз Әгъзәм хәзрәтләренә ва аның улуг түрәләренә каршы котырту булды. Ул әйтә иде, имеш, патша хезмәтенә бармасаң да ярый, чөнки имеш, патша болай да дәүләтле кеше, аңа солдат кирәкми янәсе. Фәкыйрь ярлылар өчен тырышкан булып кыланса да, асылда ул эш сөймәс ялкауларны яклыйдыр иде.
Кариябезнең дәүләтле вә мөхтәрәм әдәмнәренә каршы өтек мужик халкын котыртып, әһле мөселман арасында низаклар тудырадыр, аларны бер-берсе белән талаштырырга тырышадыр иде. Бер заманны ул кариябездән китеп, 5-6 ел чамасы хәбәрсез-хәтерсез күздән югалып торды. Без инде аңардан котылдык дип куанып, тәмам тынычлап калган идек. Гөнаһ шомлыгына каршы ул янә кариябезгә әйләнеп кайтты. Тәмам бозылып, фасыйк бер бәндә булып кайтты. Сөйлиләрдер, имеш, югалып торган елларында ул ниндидер шикле әдәмнәр белән аралашкан, җинаятле эшләрдә катышып, яманлыклар кылып йөргән. Без, сез галиҗәнәпләрдән ошбу шик-шөбһәләрне тикшереп, Таҗетдин Миңлебаев дигән ул әдәмнең кылган бөтен гөнаһларын фаш итүегезне үтенәбез. Бунт чуалышларда катнашуыбыз белән без үзебез дә изге ватан алдында зур гөнаһлы бәндәләрбез. Әммә без һич шикләнмичә әйтәбез ки, әгәр дә арабызда Таҗетдин Миңлебаев ише бозык әдәм булмаса, безнең тарафтан андый җинаятле эшләр кылынмаган булыр иде. Бар гаеп аңардадыр. Халыкны андый яман эшкә ул гына котыртты. Без янә шундый хәбәр ишеттек. Таҗетдин Миңлебаев белән бергә Әпсәләм углы Фәхретдин дигән кеше дә кулга алынган икән. Без ошбу хәбәргә дә бик мәмнүн булдык вә сез галиҗәнәпләрдән үтенәбез. Аларга икесенә дә каты хөкем карары чыгарылса икән. Икесе дә безнең кариябездә генә түгел, Казан наһиясендә дә башка күзгә күренмәсәләр икән. Олуг кечек, ир вә хатын-кыз барчамыз сез олуг түрәләргә озын гомер сәламәтлек теләп, дога кыла-кыла, безнең ошбу түбәнчелекле үтенечебезне ишетүегезне вә шуңа тиешле чаралар күрүегезне ялварып сорыйбыз. Прошениянең ахырында 30лап имза һәм тамга куелган иде. Алар арасында Таҗиның бер туган энесе Вафа Куштан имзасы беренчеләрдән булып, аннан соң Шәмси мулла, Сабирҗан мәзин, Умартачы Гыймади һәм Фәйзулла староста кебек авыл байларының имзалары да тезелеп киткән иде. Таҗи хат укылганда үзен бик тыныч тотты һәм тикшерүчесенең «Я ни әйтәсең?» дип соравына «Булар һәммәсе дә ялган. Минем бернинди яман эш кылганым юк» дип җавап бирде. «Яман эш кылганың булмаса, үзеңне бәлкем бик яхшы кешегә исәплисеңдер», диде тикшерүче, мыскыллы елмаеп. «Әйе, мин үземне начар кешегә исәпләмим», диде Таҗи җитди төстә. «Сез, күрәм, әллә нинди тузга язмаган сүзләр сөйли башладыгыз әле, Миңлебаев әфәнде», дип куйды тикшерүче, усал чырай чыгарып. «Минемчә, яхшы кеше турында аның якыннары мондый прошение язмаслар иде». Аннары ул ачудан тавыш күтәрә төшеп сүзен дәвам итте. «Синең бөтен сөйләгәнең ялган. Телеңне ачтыру өчен сиңа бүтән ысул кулланырга туры килер ахры. Я җавап бир, рудникта яки шахтада эшләдеңме син? Эшләсәң ни өчен анда калмадың?» Ошамады, шуңа калмадым. Тикшерүче кәнәфи аркасына ята төшебрәк утырды да, кысык күзләрен Таҗига төбәде. Никтер ышанасы килми. Сорау алу шуның белән тәмам булды. Таҗине яңадан төрмә камерасына озаттылар. Төн уртасы якынлашып килә иде. Өстенә тузан кунып, соры төскә кергән кечкенә электр лампасыннан камера эченә тонык яктылык җәелгән. Тоткыннар тынычсыз йокыга талганнар. Ара-тирә кайсыныңдыр йокы аралаш авыр ыңгырашуы яки куркудан сискәнеп кычкыруы ишетелеп китә дә, камерада яңадан бер төрле шомлы тынлык урнашкандай була. Коридорда сакчы йөри, аның салмак адымнары бер ерагая, бер якыная. Дежурда торучы надзиратель яныннан узганда, ул күрәсең туктап, аның белән нидер сөйләшеп ала. Чөнки төрмә тынлыгын бозып, ул яктан әледән-әле ниндидер аңлаешсыз сүзләр ишетелеп куйгалы иде. Таҗи йокламый. Аны күңелсез уйлар биләп алган иде. Үз әнисе үлеп, аны өйдә дуамал холыклы үгияна патый алыштырган көннән башлап, хәзергәчә дәвам иткән газаплы тормыш күренешләре Таҗи күңелендә кабат яңарып, бер-бер артлы күз алдыннан үттеләр. Тормыш аңа бернинди бәхет, шатлыгын күрсәтмәде. Менә ярты гасырга якын инде ул дөньяда үз хакын даулап, бер өзлексез көрәш алып бара, кеше сәләтенчә үз тормышын җайга салырга тырыша иде. Ләкин аның тырышлыклары барысы да юкка булды. Һичкем аны аңламады һәм аңларга да теләмәде. Гомере көрәштә узса да, ул үзенең максатына ирешмәде генә түгел, хәтта тормышта үзенә бер юаныч яки тынычлык та таба алмады. Шомлы тынлык эчендә
төрмә сәгатенең төнге 12-не суккан моңлы шыңы ишетелде. Тавыш дулкыннары төрмә ишегалды аша йөгереп уздылар да камера эченә кереп сеңделәр. Сакчыларны дежур надзирательләрне алыштыру вакыты җитте. Таҗи күзләре ачык килеш һаман уйланып ята бирде. Беләсе иде, гомер сәгате 12-не кайчан сугар икән? Бәлки ул туктагандыр, мәңгегә туктагандыр. Юк, ул туктарга тиеш түгел. Әле яңа алмаш киләсе бар, яңа тормыш таңы атасы бар. Аның нурлары бөтен дөньяны яктыртыр. Моны кочегар Сәйфи әйткән иде. Әйе, яңа тормыш таңы һичшиксез атар, ләкин мин аны күрә алырмынмы? Янәшәдә яткан Фәхри кыймылдап куйды. Син дә йокламыйсыңмы әллә? Дип сорады Таҗи куанып. Күзгә йокы керми, уйландыра, дип пышылдады Фәхри. Нәрсә уйландыра? Һаман шул бер нәрсә инде. Безнең авылдан җибәрелгән теге прошение тыңгы бирми. Кешеләрнең әшәкелегенә гаҗәпләнмәсин. Була торган хәл. Ә менә миңа уйлансам да ярый. Фәхри Таҗига таба елышарак төште. Ник алай дисең, Таҗи абзый? Прошениенең эчтәлеге борчый мине, Фәхри туган. Прошениедә мин имеш-мимешләр буенча ниндидер шикле адәмнәр белән аралашкан, алар белән бергә җинаятле эшләрдә катнашкан бер кеше итеп сурәтләнәм. Шуңа күрә Вафа энекәш белән авылның башка куштаннары түрәләрдән сорап язалар. Мәүлә Кылыдан киткәч, янәсе мин кайда яшәгән дә, ниләр кылып йөргән. Менә шуны беләселәре килә аларның. Соң белә бирсеннәр, аннан сиңа ни зыян? Бөтен хикмәттә шунда шул зыяны бар. Үткән белән кызыксынулары минем файдага булмаячак. Эшләр булайга китәр дип көтмәгән идем мин. Нәрсә сөйлисеңдер, аңламыйм. Аңламавың да гаҗәп түгел. Син минем ни әйтергә теләгәнне белмисең бит әле. Кыскасы, мин гыйбрәтле бер вакыйгага тарыдым. Моңарчы ул хакта һич кемгә сөйләгәнем юк иде инде югында. Хәзер сөйләмичә булмас ахры. Иртәгә әллә тере, әллә үле дигәндәй, исән чакта күңелдәгене кемгәдер әйтеп калдырырга кирәк. Менә сиңа әйтмәкчемен шуны. Тик хәзер түгел, иртәгә. Вакыт күп бит әле безнең. Иртәгә иркенләп сөйләшербез. Минем хакта чын дөресен белерсең шунда. Ә хәзер әйдә, йоклыйк. Дежур надзирательләрнең кайсыдыр камера ишегенең кечкенә тәрәзәсеннән эчкә күз төшерде. Тоткыннар һәммәсе дә йоклыйлар, тирә-якта тынлык хөкем сөрә иде. Иртәгесен Таҗи белән Фәхри, йокыдан уянып, каткан ипи сыныгы һәм җылымса су белән тамак ялгап алдылар да, камераның аулаграк бер почмагыннан җайлы урын табып, шунда кичә төнлә өзелеп калган сүзне дәвам иттеләр. Хатыным үлгәч, авылдан китеп, 6 ел буе читтә югалып йөргәнемне син хәтерлисеңдер бит, диде Таҗи сүз башлап. Хәтерлим, бик яхшы хәтерлим, Таҗи абзый. Менә шул, 6 ел читтә каңгырап йөргәннән соң мин янә авылга кайттым. Кайтуын кайттым, тик миңа тыныч тормыш насыйп булмады. Мин гел шөбһә, курку эчендә яшәдем, кеше күзенә күренергә дә шүрле идем. Нәрсәдән курка идең, Таҗи абзый? Хәзер сөйлим, сабыр ит. Тик бу турыда Фәхри туган бер кешегә дә әйтәсе булма. Үлгәндә дә аны сер итеп саклай, яме? Мин бала түгел ич, сер саклый беләм. Алайса тыңла. Авылдан киткәч тә мин иң элек Мәскәү тирәсендә чуен юлда эшләдем. Җир казыным анда. Аннар урман кисү эшенә ялланып сал бәйләп йөрдем. Шул чакта мин бер егет белән дуслаштым. Язын аның белән Нижний якларына китәргә сүз куештык. Әйткән сүз аткан ук диләр. Яз җиткәч тә Нижнийга бардык та, анда грузчик булып ялландык. Әлеге егетне әйтәм, бик шәп кеше иде, мескен. Үзе көчле, таза, җитез, тик кеше үзенә файдага гына булмады. Аны үлемнән коткарып кала алмады. Без икебез дә бер яшьтәрәк идек. Үзара охшашлык та бар. Хәтта бала вакытыбыз да бер төслерәк үткән иде. Кыскасы, бөтен яктан пар килгән ахирәт дуслар кебек идек. Бер вакыт кичен эштән бушагач, су кыйнып кайтырга дип, Иделнең аргы ягына чыктык. Әйләнә-тирә тып-тын, беркем юк. Көне буе баржыдан соң уң капчыклары бушатып, бик арыган булганга, үзебез белән бераз аракы да алган идек. Аны эчтек тә, кызмача баштан кыеныр урын эзләргә керештек. Эзләнә торгач күрәбез,
Бер урында елга суы ничектер күбекләнеп, бөтерелә ага. Янәшәдә генә кыяташ сыман бер нәрсә дә бар. Иптәшемә бу урын бик ошады. Суы чиста, әйдә шушында коенабыз, ди. Мин риза булдым. Иптәш егетем күп сөйләнеп тормастан, өс башын тиз генә чишенеп атты да, башы белән туп-туры шул күбекле суга сикерде. Мин аңыша алмыйча да калдым. Аннары үзем дә өс башымны сала башладым, кинәт «батам» дигән тавыш ишетәм. Мин су өстенә әйләнеп карадым. Күрәм, әлеге су бөтерелеп аккан урында иптәшемнең башы күренеп китте дә, янә югалды. Мәйтәм, шаярта гынадыр, шушындый таза, көчле кеше алай җиңел генә батамыни дим. Ә чынында нәкъ шулай булып чыкты. Аны чыңгыл бөтереп алган да төпкә өстерәгән икән. Шулай итеп, яр буенда бер ялгызым бастым да калдым. Иптәшемә ярдәмгә ташланырга ничектер йөрәгем җитмәде шул чакны. Хәер, барыбер коткара алмаган булыр идем, чөнки агымы бик каты иде. Билгеле, бу көтелмәгән хәл мине шундук айнытып җибәрде. Дустымны кызганып, җиргә йөз түбән капландым да, сабый бала шикелле үксеп еларга керештем. Шул рәвешчә күпме вакыт ятканмындыр, исемдә түгел. Мин аягыма торып басканда төн җиткән иде инде. Нишләргә, кая барырга? Торакка кайтып, фаҗигали хәлне сөйләп бирергәме? Ә миңа ышанырлармы соң? Акчасын, байлыгын алыр өчен иптәшемне мин үзем үтергән димәсләрме? Әйе, шулай уйлаулары да ихтимал иде. Андый фаҗига кеше үтерүләр бурлаклар арасында еш була бит. Димәк, мин үзем үк үз башымны төрмәгә илтеп тыган булып чыга. Юк, мәйтәм, бер гомерне генә булса да коткарып калырга кирәк. Шулай дип уйладым да, иптәшемнең киемнәрен кидем, ә үземнекеләрне кесәләрендәге бөтен әйберләрен ие белән бергә бәйләп, таш асып су төбенә батырдым. Аннары кызу-кызу атлап, туп-туры вокзалга юнәлдем. Вокзал кассасы янында 5-6 кеше билет алып тора иде. Билетны кайсы поездга аласыз дип сорыйм тегеләрдән. Харьков поездына диләр. Шунда бер юлы миңа да алыгыз әле, мин әйтәм. Шулай итеп, алар белән бергә поездга утырдым да Харьков ягына китеп бардым. Юлда үзара танышырга да өлгердек. Алар шахтёрлар икән. Миннән «Кая барасың, кем буласың?» дип сораштыра башладылар. Менә шахтёр буласым килгән иде. Урнаша алырмынмы, юкмы, белмим әле, дим тегеләргә. Араларында минем ишләре, шахтёр булырга әле яңа җыенучылары да бар икән. Алар мине шундук үз компанияларына алдылар. Сөйләшә торгач, берсе исемемне дә сорап куйды. Чит кеше исеме белән йөрүе никадәр генә гайре табигый булып тоелмасын, шунда мин үземне беренче мәртәбә мин Хәмзә Бикмуллин дип әйтергә мәҗбүр булдым. Минем кесәдә мәрхүм иптәшемнең паспорты ята иде. Ул кайсы як кешесе булгандыр, анысын белмим. Ни генә булмасын, шул хәлдән соң мин дөньяда Хәмзә Бикмуллин булып яши башладым. Соңга таба аның миңа зур файдасы да тиде. Димәк, сине хәзер әнә шул хәл борчый. Тикшерүче бу хакта сизенгәндер дип уйлыйсың? Шулаймы? Дип куйды Фәхри, Таҗине сүзеннән бүлдереп. Юк, хикмәт анда түгел. Моны мин сиңа болай гына, шуннан соңгы хәлләрне аңларга җиңелрәк булсын өчен генә сөйләдем. Шулай итеп, Таҗи дигән кеше, ягъни мин, кинәт кенә юкка чыккандай булды да, аны Хәмзә алыштырды. Хәзер инде Хәмзә белән ниләр булганын тыңла. Бер заман мин, ягъни Хәмзә, шахтада эшли башладым. 12 сәгать җир астында кояш нурын күрмичә бил бөгәсең. Эше котышкыч авыр, ә акчасы бик аз, тамак туйдырырга да җитми. Кыскасы, бүтән шахтёрлар ничек яши, син дә шулай. Эшләп тапкан барлы-юклы акчаңа аракы белән тозлы балык сатып аласың да, шуның белән үзеңне юатасың. Башка берни кирәкми кебек. Әмма безнең арада Сәйфи дигән бер кочегар егет бар иде. Эчми, тартмый, аның каравы бик башлы малай иде. Урысчаны су кебек эчә. Татарча сөйлеме, урысчамы, аның өчен барыбер. Теле телгә йокмый, авызыңны ачып тик тыңлап торасың. Кайда гына булмаган үзе, немец җирендә дә, Төркиядә дә, Кытайда да булган. Шунда күргәннәре турында тәфсилләп сөйли торган иде ул. Шуның өчен татарлар да, урыслар да бик яраталар иде үзен. Ул берәр нәрсә сөйли башласа, аны шундук шахтёрлар чолгап ала. Беркем дә аның белән бәхәскә керми, чөнки ул һәр нәрсәне аңлатып, ышандырырлык итеп сөйли иде. Бик ошады ул безгә. Без татарлар аның белән бик тиз дуслашып киттек. Эш бетүгә һәммәбез дә аның янына җыелабыз да,
ул безгә китаплар укый, үз тормышыннан яисә элек үзе укыган берәр китаптан нинди дә булса вакыйга сөйли. Аны тыңлаганда ашау-эчү дә, арыганлык та онытыла торган иде. Муллалар сөйләп башны катырган нәрсәләр оҗмах рәхәте яки тәмү газаплары турында да түгел, ә безнең җирдәге тормыш турында. Аеруча ярлы халык белән байгуралар арасында булган каршылыклар турында сөйли иде ул. Берәүләр ни сәбәптән бай яши дә, икенче берәүләр ни сәбәптән аш-ялангач яши, буларның һәммәсен дә ул гади генә итеп төшендереп, дәлилләп сөйли торган иде. Имеш, тормыш гел болай барачак түгел. Вакыты җиткәч, имеш, бөтен дөньяда байларга каршы фетнә күтәреләчәк. Аннары байлар юк ителеп, аларның мал-мөлкәте халык кулына күчәчәк. Имеш, бар халык бер тигез хокукта булыр. Берәүләрнең икенче бер кешегә бил бөгеп эшләвенә чик куелыр. Сәйфи тагын шуны әйтә иде. Имеш, галимнәр бу турыда китаплар язалар. Әлеге фетнәне тизрәк кузгатып җибәрү һәм яңа тормышны якынлаштыру өчен алдан ук әзерлек эше алып баралар. Менә ниләр сөйли иде ул безгә Сәйфи качыгар. Алай диген, минем андый кешеләрне очратканым юк. Иң хәтәре аның соңыннан булды. Әйткәнемчә, шахтёрларга акчаны аз түлиләр иде. Аларга еш кына хәтта ач торырга да туры килгәле иде. Бер вакытны шулай шахта хуҗалары әлеге барлы-юклы жалуньяны да кисеп, 1000-нән артык шахтёрны бөтенләй кыен хәлгә куймасыннармы? Халык тәмам өметсезлеккә төште. Хәлсезлектән егылып үлсәң дә, сине кызганучы кеше юк. Нишләргә? Шулай ни кылырга белми аптырап йөргәндә, бер кичне Сәйфи килеп керә дә әйтә: «Әгәр жалуньягызны кистертәсегез килмәсә, иртәгә эшкә чыкмагыз», ди. Урыс шахтёрлары шулай карар кылдылар. Сезне дә үзләренә кушылырга чакыралар, ди. Без башта бу тәкъдимнең хикмәтенә төшенми тордык. Әгәр иртәгә эшкә чыкмыйбыз икән, безне шахтадан бөтенләй куарлар да, безнең урынга икенче кешеләрне ялларлар, дибез. Ә Сәйфи тагын әйтә: «Шахта хуҗалары 1000 кешене бер юлы эштән куып чыгара алмыйлар», ди. Куып чыгарган очракта шул кадәр эшчене янәдән җыю өчен күпме вакыт кирәк булыр иде аларга, ди. Шахта бөтенләй ябылыр, хуҗаларга зур зыян булыр иде, ди. Ә алар зыян күрергә теләмиләр. Шунлыктан аларны үз таләпләренә күндерү өчен забастовка ясарга, ягъни бөтен эшчеләр бердәй булып эш ташларга кирәк, ди. Әгәр без хәзер хуҗалар алдында баш иеп торсак, тиздән алар безнең жалуньяны тагын да киметә төшәчәкләр, ди. Әйдәгез, урыслар фикеренә кушылыйк та, алар белән бергә забастовка игълан итик, ди. Шулай энәсенә җибенә кадәр аңлатып биргәч кенә, без аның белән килешергә, ягъни забастовка ясарга булдык. Шунда ук остазыбыз Сәйфи турында күп лыгырдап йөрмәскә дип үзара сүз куештык. Ә төнлә белән киңәшмәдә булмаган мөселман шахтёрларының өйләренә кереп, аларны һәммәсен забастовкада катнашырга чакырдык. Алар да бердәм риза булдылар. Иртәгесе көнне шахтада беркем дә эшкә чыкмады. Шахтада җан әсәре дә юк иде. Хуҗалар шүрли калдылар. Солдатлар килде. Әммә без үз сүзебездән нык тордык. Ниһаять, 3 көннән соң шахта хуҗалары эш хакын әвәлгечә күләмдә калдыру турында игълан чыгарып, эләргә мәҗбүр булдылар. Ә 4нче көнне барыбыз да эшкә чыктык. Бер атнадан кешеләрне кулга ала башладылар. Кулга алынучылар арасында качыгар Сәйфи дә бар иде. Калганнары урыслар. Алары безне артык кызыксындырмады. Ә менә Сәйфине кулга алулары җинебезне кузгатты. Аны мөселманнардан кемдер саткан булуы көн кебек ачык иде. Без бу сатлык җанны ничек кенә булса да эзләп табарга сүз бирдек. Иштәнеп йөри торгач белдек. Ул приставның әшнәсе мулла икән. Безнең ачу шул дәрәҗәгә җиткән иде. Өенә барып мулланы шундук җәһәннәмгә олактырудан чак кына тыелып калдык. Кичен безнең яңа бер урыс эшчесе килде. Ул Сәйфине яхшы белә, шулай ук безне дә ихтирам итә иде. Кулга алынганнарны иртә таңда калага озатыр өчен станциягә алып барачаклар, диде ул. Аларны коткару чарасын күрергә кирәк, юкса аннан бу эш мөмкин булмаячак. Конвоирлар күп түгел, урыслардан бер 10 кеше тәвәккәлләп карамакчы булды. Бәлким, сезнең арада да теләүчеләр бардыр. Күп уйлап тормастан мин риза булдым.
Караңгы төндә без берәм-берәм поселоктан чыктык та станциягә бара торган юл буена тезелешеп яттык. Көтеп ятабыз шулай тын. Менә бервакыт юлда аяк тавышлары ишетелде. Якынлашалар. Башны күтәребрәк карасак күрәбез. Бер 15ләп солдат сагы астында безнең иптәшләр килә. Алар без посып яткан җир турысына килеп җитүгә сикереп тордык та дәррәү сакчылар өстенә ташландык. Көтелмәгән бу һөҗүмнән тегеләр тәмам каушап калдылар. Без исә шуннан файдаланып аларны җиргә егып салып, коралларын тартып алдык та аяк-кулларын бәйләдек. Аннары без күздән югалганчы тавыштан чыгармаска кушып, алдан билгеләп куелган урыннарыбызга таралыштык. Иптәшләребезнең һәммәсен йолып алуыбызга карамастан, минем ачуым сүрелмәгән иде әле. Ничек кенә булса да мулладан үч аласы килә иде. Шуңа күрә поселокка кире кайткач, мин туп-туры мулла өенә киттем. Ишеген шакып, «Ашыгыч эш белән килгән идем, мулла абзый, чыгып кына кер әле», дидем. Мулла күзләрен угалап, эчке күлмәк ыштаннан гына чыгып ишеген ачты да, нинди йомыш белән килүемне сорады. Ә минем кулда бая бер солдаттан талап алган кылыч. Мулла сүзне әйтеп бетерергә өлгермәде, мин шул кылычны туп-туры аның күкрәгенә батырдым. «Эх!» дип кычкырды да, шундук баскычка авып төште. Ә мин тиз генә табан ялтыраттым. Шуннан соң мин яңадан Таҗи исеме астында Мәүлә Колыга кайттым. Хәмзә Бикмуллин исеменә бирелгән паспорт шахта конторында торып калды. Менә шул паспорт буенча йомгакны сүтә башламагайлары дип куркам. Дусты сөйләгәннәрне Фәхри зур игътибар белән тыңлап торды. Һәм хәзер Таҗиның сүздән туктап, уйга батканын күргәч, аны юатып: «Минемчә, сиңа куркырга һич кирәкми, Таҗи абзый», – диде. «Эш монда шундый буталчык, белмим, аны кем генә ачыклый алыр икән. Хәмзәне эзләгәннәрдер дә кул селтәгәннәрдер. Ә сине Таҗи Миңлебаев дип беләләр ләбаса. Синнән шикләнерлек һичбер сәбәп юк». Монда эзләүнең икенче юлдан китүе дә бар шул, Фәхри туган. Шахтада берничә мәртәбә рәсемгә төшүемне әйтмәдем бит әле мин сиңа. Менә шул. Ул рәсемнәр шунда шахтада калды. Рәсемнәрне Хәмзәнең туган үскән җиренә җибәреп белешмә сораулары ихтимал. Ә аннан әйтик, бу Хәмзә түгел, ә ниндидер башка берәү дип җавап килсә, беләсеңме, эшләр кая китәчәк. Ул чакта инде рәсемдәге кешене бөтен ил буенча эзләтә башлаячаклар бит. Патша ул эшне бик шәп оештырган. Мине становой белән стражникларны үтергән дип гаеплиләр. Инде син беләсең, мин мулланы үтердем. Кулга алынган шахтёрларны коткардым. Буларга тагын тикшерүченең тырышлыгы белән Хәмзәнең үлеме дә килеп өстәлүе мөмкин. Ягъни мине Хәмзәне үтергән дип тә гаепләүләре бар. Менә бит нинди чуалчык хәлгә килеп каптым мин, Фәхри туганкай. Мөхаҗирләр. Унынчы бүлек. Таҗиның барлык шик-шөбһәләре дөрескә чыкты. Берничә көннән соң аны, аяк-кулларын богаулап, охранкага допроска алып килделәр. Сорауны бер офицер алды. Тәрҗемәче юк иде. Сорау алып беткәч, Таҗине протокол язмасына кул куярга, ягъни карага манчылган бармагы белән кагазга таңга салырга мәҗбүр иттеләр. Протоколда нәрсәләр язылганын ул әлбәттә белмәде. Аннары аны берничә рәвештә рәсемгә төшерделәр, буен үлчәделәр һәм яңадан төрмәгә алып кайтып, ялгыз камерага яптылар. Таң беленер-беленмәс үк Казан округ судының шыксыз зур бинасы янына төркем-төркем кешеләр җыйнала башлады. Аларны бирегә бер үк төрле шомлы уй, уртак борчулы тойгысы әйдәп китергәнлеген игътибар беләнрәк караган һәркем ачык күрә алыр иде. Котылгысыз рәвештә якынлашып килгән коточкыч бәла инде күз алдында торгандай, аларның һәрбер хәрәкәтендә өметсезлек, сулган йөзләрендә курку чагыла иде. Арада хатын-кызлар күбрәк иде. Имчәк балалары әниләренең кочакларында татлы йокыга талганнар.
Зураклары исә аларның искереп, уңып беткән күлмәк итәкләренә ябышкан килеш куркынган кыяфәттә тирә-якка караналар. Фонарь эленгән багана төбендә бер ир кеше үзенең моңсу һәм берни аңлатмый торган күз карашын бер ноктага төбәп тораташтай катып калган. Икенче берәүсе җиргә чүгәләп утырган да, ниндидер баш ваткыч мәсьәләне чишәргә тырышкан сыман, кашларын җыергалый икмәк катысы кимерә. Кайберәүләр юл кырыендагы тәбәнәк баганалар өстенә утырышканнар һәм ярым бөгелеп, нечкә чыбык очлары белән асфальтка ниндидер күзгә күренми торган сызыклар сызгалыйлар. Алар бу эшне шулкадәр бирелеп эшлиләр ки, әйтерсең лә ул бизәкләрдән ниндидер яшерен серне белергә телиләр. Бары кайчагында гына берәр узып баручының дөп-дөп баскан җитез аяк тавышына сискәнеп китеп, бу эшләреннән туктыйлар һәм башларын күтәреп, ул кеше артыннан бик озаклап карап калалар. Кайсылары шуннан соң бер-берсенә таба башларын бөгә төшеп, үзара нидер сөйләшеп тә алгалыйлар иде. Кайдадыр еракта күк күкрәп куйды. Аннары якындагы чиркәү манарасында чаң суккан тавыш ишетелде. Әммә күк күкрәүгә дә, чаң сугуга да җыелган кешеләр арасыннан игътибар итүче булмады. Ниһаять, хөкем йортының авыр ишеге шапылдап ачылды да, бусагада агара башлаган тузгак чәчле, чигә сакаллы, өстенә җиң очлары зәңгәр кәйтән белән каелган, кирле иске мундир кигән бер кеше күренде. Халык төркеме шундук тынып калды һәм нәрсә әйтер икән бу дигәндәй, шөбһәле күзләре белән мундирлы кешегә төбәлде. Ишектән чыгучы исә, һичкемгә игътибар итмәстән, кулындагы озын саплы пумала себеркесе белән якында утыручылар өстенә тузан өйрмәсе туздырып, баскыч басмаларын себергә кереште. Аннары себеркесеннән тузанны кагып җыелган кешеләргә: «Теләгәннәргә керергә мөмкин?» – дип белдерде. Халык дәррәү кубып шаулаша-гөрләшә ишеккә ташланды. Мундир кигән әдәм төрткәләшә-талаша йорт эченә җәһәтрәк керергә ашкынган кешеләр төркеменә таба кырыс күз карашын юнәлтте дә: «Юләрләр, җылы мич башында рәхәтләнеп бәрәңге ашап кына ятасы юк исә, алар бунт чыгарып йөриләр. Инде хәзер менә суд бусагасын тапта», – дип үз алдына мыгырданып куйды. Бөтен округ судында татар авылларында булып узган крестьян чуалышлары һәм түрә үтерүләр турындагы эш каралырга тиеш иде. Халык хөкем залына кереп, такталары сыгылып торган озын, тар эскәмияләргә утырыша башлады. Кайберәүләр күзәтү өчен җайлырак булыр дипме, әллә бүтән сәбәптәнме, стена буендагы аралыкларга өелешеп бастылар. Иң түргә, залның сәхнә сыман калкыбрак торган җиренә яшел пыстау җәелгән озын өстәл куелган иде. Өстәл өстендә сулы графин һәм берничә иләмсез зур кара савыты, аларның уртадагысы мәрмәр булып, аңа әллә нинди хикмәтле сүрәт бизәкләр төшерелгән иде. Янәшәдә шундый ук авыр, салмак шәмдәлләр, пресс-папье, ручка каләм савыты ише нәрсәләр күренә. Стеналар буена утырып ял итәр өчен йомшак кәнәфиләр тезелгән. Һәр кәнәфинең як-ягында янә кечкенә өстәл, өстәл өстендә берәр кара савыты белән сулы графин тора. Зур өстәл артындагы түр стенага исә патшаның аягүрә басып төшкән зур сүрәте эленгән. Ул өстенә ас тиресеннән тегелгән мантия һәм инҗеләр белән бизәлгән таҗ кигән иде. Аның каушау, курку белдереп торган тонык күз карашы залга төбәлгән иде. Күп санлы ишекләрнең уң яктагы берсе ихата сыман итеп киртәләнеп алынган. Анда гаепләнүчеләр утырырга тиеш. Аңа капма-каршы сул як стена буенда присяжниларга утыру өчен шундый ук ихаталы урын әзерләнгән. Гаепләнүчеләр утырган эскәмия каршындагы озын өстәл янында адвокатлар урыны. Ниһаять, уртадагы зур өстәл каршында минбәрне хәтерләткән һәм бөтен ягыннан парча, бәрхет белән тышланган шактый биек ике корылма тора. Аларның һәрберсенә алтын белән бизәп эшләнгән тышлы берәр китап, Коръән белән Инҗил куелган иде. Вакыт үтә торды. Залда утыручыларның кайберләре инде йокымсырый ук башлаган иде. Почмакларда басып торучылар арасында да сабырсызланып уфылдап куйган тавышлар ишетелгәләде. Бары имчәк балалар гына әниләренең сөте кипшергән имиләренә борыннарын төртеп, мышный-мышный тәмле йокыга талганнар иде. Кинәт залда җыелган халык җиңелчә гүелдәп, җанланып куйды. Түрдәге ян ишекләрнең берсеннән кара тужуркасының якасына йолдызлар таккан,
Түгәрәк сирәк сакаллы, кызыл битле, алтын кысалы күзлек пыялалары артына яшеренгән үткен күзле бер кеше чыкты. Бу хөкем эшләрен оештыручы кеше распорядитель, тәртип караучы иде. Ул бер читтәге урындыкка барып утырды да, үзе алып кергән кәгазьләргә карандаш белән ниндидер билгеләр куярга кереште. Залдагы гүелдәү шундук тынды, басылды. Аннары залга бер-бер атлы присяжныйлар керә башлады. Алдан керүчеләрнең икесе поп иде. Берсе тәбәнәк буйлы, юан корсаклы, муенына зур алтын тәре такканы, тирләгән симез яңакларын әледән-әле кулъяулык белән сөрткәләп ала. Өстенә кигән кара киеменең киң җиңнәреннән аның куе төк баскан итләч беләкләре күренеп китә. Икенчесе озын, арык гәүдәлесе бөкрәебрәк атлый. Кечкенә күзләре яшьле, кызарган, чилт-чилт итеп гел ачылып-йомылып тора. Күкрәгендәге тәресе исә сәгать теле сыман атлаган саен чайкалып куя. Моның өстенә ул чукраграк та иде булса кирәк. Чөнки сөйләшкән чакта колак яфрагын әңгәмәдәшенең нәкъ авызына ук китереп тота иде. Поплар артыннан башына ак чалма ураган, юллы ефәк чапан кигән мулла керде. Утырышчы булуы белән горурлануы аның йөзенә үк чыккан иде. Урынына барып утыргач, ул башын күтәреп залдагы кешеләргә вәкарь белән генә күз йөртеп чыкты. Һәм шул вакыт аның шаларган куе сакалы астыннан май тапларына катып беткән бишмәт изүе күренеп китте. Шуннан соң тыны бетеп уфылдый-уфылдый төсе бите белән уртакул сәүдәгәргә охшаган бер алпавыт керде. Түгәрәкләп китәрткән чәч, түгәрәк сакал, бәрәңге борын, елмаеп йырылган авыз. Киеме дә шуңа муафык. Аягында бермә кунычлы лаклы күнитек, өстендә бермә билле казаки, пәрәшкәсенә көмеш бизәкләр төшерелгән купшы каеш пута. Алпавыт белән янәшә бер татар сәүдәгәре урын алды. Ул һич тә тыныч утыра алмый. Җептәй нечкә мыек очлары белән түгәрәкләп каймаланган иреннәре туктаусыз нидер пышылдый. Чалара башлаган кечкенә кара сакалы берүзлексез калтырана, дерелди. Яки ул кулын күтәреп дуга кылгандай битен сыпырып куя, яисә кесәсеннән шалкан чаклы түгәрәк зур сәгатен чыгара да, аны колагына куеп игътибар белән тыңлап тора. Аннары сәгатьне яңадан кесәсенә тыгып, сөрмәле күзләрен түбән төшерә дә, әвәлгечә иреннәрен кыймылдатып, кабат нидер пышылдарга керешә. Присяжныйлар арасында такыр башлы, кара мыеклы, яшь кенә бер татар алпавыты да бар. Сюртуктан һәм галстуктан булса да, ул башына түбәтәй кигән иде. Шулай ук монда карт бер генералны, геморрой авыруыннан җәфаланучы чиновникны, чиркәү старостасын, фабрика-завод хуҗаларын, банк директорларын һәм башка шуның ише түрәләрне күрергә була иде. Хәтта асыл сөяктән булган ниндидер дәрәҗәле бер әдәм дә бар иде. Шулар белән янәшәдә үк маклер, подрядчик яки кафе-шантан хуҗасы. Присяжныйлар үз урыннарына утырышып беткәч, залга судның үз штатында торучы поп белән мулла керде. Алар минбәр сыман әлеге трибуналар янына килеп, гадәтләнелгән бер өлгерлек белән Инҗил һәм Коръәнне ачып салдылар. Ул арада уң яктагы ян ишек артында богау чыңы һәм салмак адымнар белән атлап килгән аяк тавышлары ишетелде. Моңа җавап итеп, залдагылар шундук дәррәү гөжелдәп куйдылар. Эскәмиядә утыручыларның кайберләре хәтта аягүрә торып басты. Солдатлар кылычларын шәрәләндереп, ишекнең ике ягына тезелеп бастылар. Залдагы гөжелдәү бер юлы тынды. Шул үлем тынлыгы эчендә залга, богауларын чыңлатып, тоткыннар төркеме килеп керде. Кинәт бөтен залны «Әти!» дип кычкырган бала тавышы яңгыратты. Залдагылар сискәнеп китеп, тавыш ишетелгән якка борылып карадылар. Моны богауланган әтисенең ишектән керүен күреп, Фәхринең кечкенә кызы кычкырган иде. Фәхри үзе дә, дулкынлану, әсәрләнү кичергән хәлдә, хатынын һәм кызын сәламләү өчен кулын югары күтәрергә теләгән иде дә, авыр богау ирек бирмәде. Бары дерелдек богау чыңы гына бу юлы ничектер аеруча моңлы булып ишетелгәндәй булды. Суд распорядителе ашыгып Мәфтуха янына ташланды. «Әй син, телен тый кызыңның!» дип кисәтте ул. «Дәшмә, кызым, дәшмә!» дип пышылдады курка калган Мәфтуха кызын күкрәгенә кысып. Распорядитель тын утырган халыкны ачулы күз карашы белән бер сүзеп чыкты да, тоткыннарга борылып: «Баш киемнәрегезне салыгыз!» дип җикеренде.
Тоткыннар богау чылбырларын шалтыр-шалтыр зыңлатып, кулларын күтәрделәр. Чылбырлары кыскарак булган кайберәүләргә баш киеменә үрелеп җитү өчен хәтта бөгелергә туры килде. Аннан соң залда яңадан тынлык урнашты. Бары тоткыннарның ачу катыш моңсу күз карашлары гына залны айкап, эскәмияләрдә утыручы якыннарын, туганнарын, дус-ишләрен эзлиләр һәм алар белән сүзсез әңгәмә алып баралар иде. Бераздан кыңгырау чылтырады һәм тәртип караучының «Хөкем килә, торып басыгыз!» дип кычкырган ачы тавышы ишетелде. Халык дәррәү аягүрә торып басты. Шундук бер якка ишектә судьялар белән Сәркатип, ә икенче якта прокурор күренде. Хөкемне башлап җибәрү өчен гадәттәге кирәкле рәсмилекләр үтәлеп, гаепләнүчеләр һәммәсе барланып тикшерелеп чыгылгач, залда утыручылар арасыннан шаһитләр Сабирҗан мәзин, Фәйзулла староста, Гыймади карт һәм Таҗиның туган энесе Вафа куштан хөкем өстәле янына чакырылдылар. Җирән сакаллы, тешләре кыелып беткән Исхак мулла аларның һәрберсеннән ант әйттерә башлады. Шаһитләр бутала-тотлыга, аңлаешсыз сүзләрне исә бөтенләй вата-сындыра, тыңкышланып сөйләгән мулланың һәрбер әйткәнен кабатлап барырга тырыштылар. Һәм иң соңында үзләренең хөкем барышында дөрестлегенә сөйләячәкләре турында Коръәнне үбеп ант иттеләр. Шуның белән шаһитләрне антка китертү тәмам булды. Аларны шундук махсус билгеләнгән бүлмәгә озатып куйдылар. Ул арада поп, шаһитләрнең һәммәсе дә татарлардан гына булуын күреп, Инҗилне ябып куйды, күнегелгән кул хәрәкәте белән башындагы бөркәнчеген алып ташлады да, аны каядыр минбәр астына яшереп, тавыш-тынсыз гына залдан чыгып китте. Шуннан соң гадәттән тыш озын, ялыктыргыч гаепләү актын уку башланды. Гаепләнүчеләр үзләренә аңлаешсыз сүз тәгъбирләрне рәтләп тыңламадылар да диярлек. Алар зал буенча күзләрен йөртеп, үзләренең якыннарын эзлиләр. Тапкач, аларның яшь тулы моңсу күз карашлары белән очрашып, эчке әрнүдән яңадан күзләрен алалар һәм нидер өмет иткәндәй присяжныйларга текәләләр. Тоткыннарның киләчәк язмышы әнә шул присяжныйлар кулында. Белергә иде. Аларның кайсысы дус та, кайсысы дошман икән. Йөзендә шәфкать нуры балкыган әнә теге мулла ярдәм итәр, бәлкем. Әллә менә бу мөлаем йөзле сәүдәгәрме? Бәлкем, әлеге татар алпавыты ярдәм итәр. Аның кыяфәтендә шундый ялагайлык чагыла. Теләсә, ул әллә нинди зур дәрәҗәле түрәнең дә күңелен эретә алыр шикелле. Ләкин присяжныйлар гаепләнүчеләрнең күз карашлары белән очрашырга теләмиләр. Башларын түбән иеп, аска карап утыралар. Шуннан соң гаепләнүчеләр ялварулы күзләрен прокурор, судьялар утырган якка күчерәләр иде. Прокурор исә эшкә чумган. Бәләкәй генә сөяк саплы пәке белән тырнакларын кисеп утыра. Үз эшен ул бик җентекләп эшли. Тырнагын кискәч, һәрбер бармагын әйләндерә-әйләндерә бик озаклап карап тора. Чәнчә бармагында зур бриллиант кашлы йөзек ялтырый. Прокурорга монда күңелсез икәнлеге күренеп тора. Гаепләү актын гына түгел, хөкем карарының нинди буласын да ул инде күптән белә иде. Сәркатип авыз эченнән мыгырдангандай, бер төрле тыңкыш тавыш белән гаепләү актын укуын дәвам итә. Аңлаешсыз сүзләр арасында ара-тирә гаепләнүчеләрдән берәрсенең исеме телгә алына. Андый чакта исеме әйтелгән әлеге тоткын тирән йокыдан уятылгандай кинәт сискәнеп китә һәм акайган күзләре белән актны укучы чиновникка текәлә. Бу тыңкыш тавышның турыдан-туры аның үз язмышына бәйле икәнлеген ул аңлый әлбәттә. Шуңа күрә аның күзләрендә ниндидер усал бер очкын кабына. Үз язмышын шулай җиңел генә хәл итәргә әзер торган бу алама әдәмне ботарлап ташларга теләгәндәй, ул кулларын йодрыклап алга омтылып куя. Ләкин авыр богаулар аны кисәткәндәй шомлы тавыш белән чыңлап куялар. Һәм тоткын үзенең көчсезлегеннән тешләрен шыкырдатып, кулларын түбән төшерә. Аның какча яңаклары буйлап яшь бөртекләре тәгәри. Шуннан ул күзләрен яңадан зал буйлап йөртә башлый. Анда утырган якын кешеләрен, хатынын, балаларын, туганнарын эзли. Әммә хатыны, баласы, туганнары аның кызганыч күз карашына түзә алмыйча, яшькә буылып, башларын читкә боралар. Ялыктыргыч уку 2 сәгать дәвам итте. Ниһаять, хөкем рәисе гаепләнүчеләр утырган якка таба башын борып, «Таҗетдин Мөхәммәд Салих улы Миңлебаев» дип эндәште. Таҗи урыныннан торды.
Тынлыкка чумган залны күзләре белән бер айкап чыкты да, судьяларга таба борылып басты. Хөкем рәисе өстәлдә җәеп салынган кәгазьләрне актаргалап Таҗига сорау бирде. Хәмзә Бикмуллин дигән кешене үтерүдә дә, сакчыларга корал белән һөҗүм итүдә, мулланы үтерүдә дә һәм ниһаять авылга хезмәт вазифаларын үтәү өчен килгән становой белән стражникларны үтерүдә сез үзегезне гаепле саныйсызмы? Таҗи җавап бирмәде. Аның караңгы йөзеннән берни сизелми иде. Судья җавап көтеп, креслосының аркасына ятарак төште. Таҗи һаман дәшми басып торуын дәвам итте. Судьяның кабат соравына да ул җавап кайтармады. Прокурор өстәл аша үрелеп, судьяның колагына нидер пышылдап әйтте. Судья кыңгырауык чылтыратты. Залга җиз төймәле, кыска тужурка кигән тәбәнәк, чандыр гәүдәле, кылый күзле, кара тут йөзле бер кеше килеп керде. Керүгә үк ул судьяга таба сораулы күз карашын текәде. Бу округ суды штатында торучы Тылмач иде. Татарчаны һәм казакчаны үзара буташтырып, ул Таҗига баягы сорауның мәгънәсен аңлатырга кереште. Үзеннән нәрсә сораганнарын Тылмачсыз да яхшы төшенгән Таҗи исә әвәлгечә дәшми басып торуында булды. Ахырда судья түзмәде. Сорауны икенче төрлерәк итеп куйды. Миңлебаев, сөйләгез. Становой белән стражникларны сез ничек кыйнадыгыз? Таҗи ачу белән җавап бирде. Бер үк нәрсәне мең мәртәбә сорыйсыз. Сөйләдем ич инде. Шул җитмәгәнмени? Иптәшләрегезгә егетләр тегеләрен карагыз дип кычкыручы һәм беренче булып становойга һөҗүм итүче сез булдыгызмы? Әйе, мин. Ни өчен сез моны эшләдегез? Становой барыбер бәладән котыла алмас иде. Халыкның ачуы ташып чыккан. Мин булмасам, бүтән берәрсе һөҗүм иткән булыр иде аңа. Кешеләрне рәнҗетергә ни хаклары бар аларның? Таҗиның җавабы шуның белән тәмам булды. Судья никадәр тырышмасын, гаепләнүче шуннан артык бер авыз сүз дә әйтмәде. Ахырда Таҗи эшенә баглы барлык документларны кычкырып укып чыктылар. Бу документлар арасында авыл куштаннары язып җибәргән прошение да, Таҗиның Хәмзә Бикмуллин дигән кешене үтереп, аның паспортын үзенә алуы турында рәсми акт та, гаепләнүченең Бикмуллин фамилиясе астында шахтада эшләгәнен раслый торган белешмә кәгазь дә бар иде. Шулай ук монда сакчылык отрядына һөҗүм итү һәм мулланы үтерү вакыйгаларын сөйли торган башка кәгазьләр дә теркәлгән иде. Гаепләнүчеләрнең һәммәсе хөкем алдында җавап биреп бетергәч, шаһитләрдән сорау алу башланды. Беренче булып Вафа сөйләде. Ул үзенең закон алдында буйсынуын ничек кенә булса да күрсәтергә теләп, сорауларга кирәгеннән артык күп сүз белән җавап бирде һәм абыйсын мөмкин кадәр тирәнрәк батырырга тырышты. Иң ахырда аңардан: "Гаепләнүчеләр әйтә, имеш, урыс түрәләре мөселман диненнән килеп, халыкның ачуын кабарталар диләр. Бу хакта сез нәрсә әйтә аласыз?" дип сорадылар. Түрәләр тарафыннан динне мыскыллау шикелле нәрсәләр булмады, дип җавап бирде Вафа. Булган тәкъдирдә дә аның өчен кеше үтерергә ярыймыни? Андый эшкә менә булар ише, ул Таҗига таба төртеп күрсәтте. Динсезләрнең генә кулы барса барыр. Ә без мөэмин мөселманнар Аллаһы Тәгалә кушканча яшибез. Вафадан соң берәм-берәм башка шаһитлар чакырылды. Аларга да бер үк төрле сораулар бирелде. Үз нәүбәтләрендә бу шаһитлар да Вафа әйткәнне кабатлап, түрәләр тарафыннан бернинди кыерсыту, динне мыскыллау ише нәрсәләр булмаганлыгын исбатларга тырыштылар. Ниһаять прокурор сүз алып, сәгать ярымлык нутыгын түбәндәгечә тамамлады. Киләчәктә дәүләт иминлеген какшату, яшәп килгән стройга каршы чыгу һәм крестьян белән алпавыт арасындагы нормаль мөнәсәбәтләрне бозарга тырышу кебек, һәр төрле явыз омтылышларга вакытында чик куярга кирәк булыр. Мондый җинаятләр өчен бүтәннәргә сабак булырдай каты, ләкин гадел җәза куллану зарур. Шуңа күрә мин Миңлебаев ише аеруча куркыныч җинаятьчеләрне үлем җәзасына хөкем итүне таләп итәм. Хәерчегә җил каршы дигәндәй, гаепләнүчеләрнең үзләре яллаган адвокаттан да бәхетләре булмады. Язмыш аларга яклаучы итеп Гәрәй мырзаны билгеләгән иде. Хөкем алдында тикшерелә торган эшнең бөтен катлаулылыгын ачып салу, татар авылларында әле һаман дәвам иткән чуалышларның асыл сәбәпләрен,
аларның иҗтимагый нигезләрен күрсәтү урынына, ниһаять, хөкем һәм присяжныйлар игътибарын тере кешеләргә, ирексездән законга каршы чыккан җинаятьчеләрнең язмышын җиңеләйтү юлына юнәлтү урынына, тәмле телле адвокат 1 сәгать буена бөтенләй эшкә кагылышы булмаган ят нәрсәләр турында сайрады. Аның тигез агышлы, йокымсыраткыч бу нутыгында ниләр генә юк иде. Башкалада чыга торган либераль бер газетаның соңгы санында басылган баш мәкаләдән өзекләр китерү дисеңме? Кайчандыр студент вакытында укылган Рим хукукы курсыннан хәтердә калган аерым акыллы фикерләр, яки дивар календарында укылган мәзәк анекдотлар дисеңме? Булар һәммәсе Гәрәй морза нутыгында телгә алынды. Гаепләнүчеләрнең адвокат сүзләреннән ни дә булса аңлый алулары бик шикле иде. Һәрхәлдә алар аны бөтенләй тыңламадылар да диярлек. Чөнки аларның үз кайгылары үзләренә җиткән иде. Адвокат сөйләп бетергәч, гаепләнүчеләргә соңгы сүз бирелде. Тотлыга, ләкин эчке бер инану белән алар үзләренең гаепсез икәнлекләрен белдерергә тырыштылар. Киң җилкәле, зур, елтыр күзле бер тоткын егет ашкынулы хәрәкәт белән урыннан сикереп торды да, дулкынланудан тотлыга, таш ыргыткандай зал өстенә өзек-өзек сүзләр ташлады. Җир юк, салымнар, алпавыт, камчылар белән суктырдылар. Күңел төбеннән әрнеп чыккан бу сүзләр тулы мәгънәле җөмләләргә оеша алмаганлыктан, хөкем өстәле тирәсендә утыручы арган присяжныйларга аз гына да тәэсир итмәде. Шуңа күрә егет ачу белән кулын селкеп куйды да, «Эй, барыбер», дип сүзен бетерде. Фәхри исә, «Язмыштан узмыш юк, ләкин мин гаепле түгел. Моңа Алла үзе шаһид», диде. Таҗи соңгы сүздән бөтенләй баш тартты. Судьялар киңәш бүлмәсенә кереп киттеләр. Залдагы кешеләр әкренләп таралыша башлады. Үз эшен беткәнгә санап, яклаучы адвокат китеп барды. Тәрҗемәче казах та китте. Алар артыннан җәһәт кенә Исхак мулла да чыгып югалды. Хөкем залына көн саен мәзәк карага йөрүче тамашачылар да төркемнәре белән ишеккә юнәлделәр. Тик гаепләнүчеләргә кардәш тиешле кешеләр генә стена буйларына утырышып, төенчекләреннән барлы-юклы азыкларын чыгарып, тамак ялгарга керештеләр. Тоткыннардан да кайберәүләр тын гына икмәк катысы кимерә иде. Адвокатлар өстәле янында исә мәхкәмә тәртибен караучы бик тәмләп бутерброд ашап утыра иде. Кичке эңгер-меңгер төште. Зал эченә күгелҗем күләгәләр ятты. Судьяларның кайчан кереп, нинди хөкем карары чыгарачакларын һичкем белми иде. Мөхаҗирләр. Мөселман присяжныйлары хөкем барган вакытта казага калган өйлә намазын укып та бетермәгәннәр иде әле. Шул чакны эчке бүлмәләрнең берсендә зур өстәлгә бай табын әзерләнде. Присяжныйларның өй җәмәгатьләре тарафыннан курьер белән җибәрелгән төрле сый-хөрмәт һәм тәмле эчемлекләр куелган иде бу табынга. Ишек янындагы кичкенә өстәл өстендә 2 чиләк сыешлы самавар җырлап утыра. Хәтта хадимлек итү өчен каравылчы карт һәм аның кызларыннан махсус кешеләр дә билгеләнгән иде. Башына түбәтәй кигән татар сәүдәгәре һәм мулла шундук алма бәлеше белән чәйгә ябырылдылар. Өстәлнең икенче ягында аларга каршы утырган татар алпавыты күзен хәйләкәр генә кысып муллага эндәште. Эчми утырсаң, ничектер оят кебек. Без мөселманнар өчен оят. Барыгыз өчен миңа тырышырга туры килер ахры. Берәр рюмка төшерсәм, Аллаһы Тәгалә мине гафу итәр бит, хәзрәт, шулаймы? Диде. Бүген көне вакыты шундый дигәндәй, һәммәбез дә иректән мәхрүм кешеләр инде. Ә ирексез кешенең Аллаһы Тәгалә каршында гөнаһысы булмый,
диде мулла. Рюмкалар бер-бер артлы күтәрелә торды. Йөзләргә кызыллык йөгерде, күзләр майланып елтырады, сүз куера төште. Баягы дәрәҗәле әдәм күзенә моноклен куеп, мулла белән татар сәүдәгәрен бик озаклап күзәтеп торды да: «Әфәнделәр, нигә сез эчми утырасыз? Коньякны берәр рюмка җибәрсәгез иде», – диде. «Мин мөселман кеше. Аллаһы Тәгаләнең рөхсәте юк. Хәрәм әйбер», – диде мулла уңайсызланып. «Ташлагыччы, бик иске караш ич бу», – дип кыстый бирде дәрәҗәле әдәм. «Әнә безнең батюшкадан үрнәк алыгыз сез. Рухани булса да куркып тормый, ашыйсын ашый, эчәсен эчә. Ә сезнең милләттәшегез Гани Газизич соң 3 йолдыздан баш тартыр идемени? Юкса үпкәләвебез бар, безнең мәҗлесне яратмыйсыз икән дип уйлавыбыз бар». Мулла белән сәүдәгәр ни әйтергә белмичә аптырап калдылар. Ә башына шактый йөгергән дәрәҗәле әдәм аның саен кызагына барды. Һәм әгәр өстенә бөрмә билле казаки кигән алпавыт белән яшь татар присяжные арага кермәсә, кем белә, бәлки мулла белән сәүдәгәргә бүген Алла каршында зур гынах эшләргә туры килгән булыр иде. Өстәл янында күп ризык ашалды, күп эчемлек эчелде. Коньяк белән кушып, күп яхшы сүзләр сөйләнде. Гадел хөкем эчендә патша хәзрәтләре саулыгына да эчтеләр. Шулай ук табында утыручы һәрбер кешенең исәнлеге саулыгы өчендә аерым-аерым тостлар әйтеп эчтеләр. Шулай бик озак сыйланып утырганнан соң алар һәммәсе бер юлы өстәл яныннан кузгалып, бүлмәнең төрле почмакларына таралыштылар һәм гадәттәге әңгәмәләрен башлап җибәрделәр. Берәүләр гаять белдекле кыяфәт белән хатын-кызлар турында сүз куерта, ниндидер яңа кафе-шантан җырчысы һәм аның гыйш-гашрәт маҗаралары турында гайбәт сата. Икенче почмакта соңгы ат чабышлары турында бәхәс купкан. Кемдер берсе авызыннан төкерек чәчеп, чабышта иң арттан килгән атны мактый. Шул ат кына җиңүгә хаклы иде дип ышандырырга маташа. Отставкадагы генерал үзенең янәшәсендә күндәм кыяфәттә басып торучы чиновникка геморроя турында зарлана. Икенче бер урында кайсыларыдыр шахмат һәм шашка уены белән мәшгуль. Ә күрше бүлмәдә бер төркем кешеләр преферанс башлап җибәргәннәр. Мулла белән әлеге татар сәүдәгәре генә мәҗлестә бозылган тәһарәтләрен яңартып, инде йокларга ятканнар иде. Хәер, Гәрәй морза да үзенә урын эш таба алмыйча, әле һаман бүлмә буенча киләп сарып йөри иде. Аның йөзе ни өчендер борчулы, серле иде. Каравылчы картның кызлары табынны җыеп, идәнне себереп чыккач, Гәрәй морзаның йөзе кинәт ачылып китте. Ул өстәл янына килде, кесәсеннән өр-яңа уен карталары чыгарып, аларны шапылдатып өстәл өстенә ташлады да, дәртле шат тавыш белән: «Әфәнделәр, урын әзер!» дип кычкырды. Бүлмә эче умартадай гөжелдәргә тотынды. Һәммәсе дә яраткан шмендеферны уйнау өчен озын өстәл янына ашыктылар. Шуны гына көткәндәй, бүлмәгә каяндыр бөтенләй яңа кешеләр дә килеп керде. «Әһә, безнең клуб бүген хөкем бүлмәсенә күчкән икән!» дип көлештеләр алар һәм исәнлек-саулык сорашып өстәл тирәли утырыша башладылар. Чыннан да, округ судының киңәш бүлмәсе хәзер күп ягы белән клубны хәтерләтә иде. Тик йоклап ятучы мулла белән сәүдәгәр генә бу күренешкә бераз сәеррәк төс кертәләр иде. Алтын путалы китапларга тупланган законнар җыелмасы хөкем карарының гадел һәм риясыз булуы өчен кирәкле мәҗбүри шартларны бик катгый рәвештә күрсәтеп үтә. Анда әйтелгәнчә, гаепләнүченең гаепле яки гаепсез икәнлеген присяжныйлар аныкларга тиеш. Ә суд гадәттә шул аныкланган фактларга таянып, законның теге яки бу статьясы нигезендә тиешле җәза гына билгели. Присяжныйлар киңәшә торган бүлмә судьялардан бөтенләй аерым булырга тиеш. Киңәшмә тәмам булганчы, аларның беркем белән дә, прокурор белән дә, адвокат яки гаепләнүченең туган-тумачалары белән дә очрашырга һәм сөйләшергә хаклары юк. Әмма гамәлдә бу кагыйдәләр үтәлми иде. Монда да шулай булды. Судьялар бүлмәсе белән присяжныйлар бүлмәсе бер-берсенә янәшә һәм тоташ булганлыктан, хөкем карары чыгарылганчы бернинди очракта да очрашырга тиеш булмаган кешеләр бу кагыйдәне бозып, бик тиз арада үзара аралашып беттеләр
һәм бөтенләй чит-ят эшләр белән шөгыльләнә башладылар. Хәер, булачак хөкем карары әле игълан ителмәсә дә, алар өчен ул ачык иде инде. Җинаятьчеләрнең язмышы үлчәнгән, хәл ителгән. Бары бу комедияны уйнап бетерәсе генә бар да, шушы бинада тоткынлыкта озын һәм күңелсез бер төнне уздырасы гына бар. Шулай булгач, нигә аларга бу төнне бераз җанландырып җибәрмәскә, аны күңеллерәк итеп уздырырга тырышмаска? Иртән киңәш бүлмәсенә кергәч, хөкем сәркатибе гадәттән тыш бер тамашага тап булды. Хәер, мондый хәлләрне еш күргәнгә, аның моңа әллә ни исе дә китмәде бугай. Йокысыз узган төннән йөзләре сулган, күзләре кызарган кешеләр әле һаман өстәл әйләнәсендә карта уйнап утыралар иде. Икәвесе тәрәзә йөзлегенә терәлеп шахмат уйный, алары да төнне йокысыз уздырганнар. Мулла белән татар сәүдәгәре бер читтә намазлыкларын җәеп намаз укырга утырганнар. Өстәлдәге тәлинкә һәм азык-төлектән бушаган башка савыт-саба, һәммәсе дә сигара һәм папирос төпчекләренә күмелгән. Идәндә ниндидер йыртык кәгазь кисәкләре, савыт-саба ватыклары, буш папирос тартмалары аунап ята. Алар арасында да тәмәке төпчекләре күзгә ташлана. Кыскасы, киңәш бүлмәсе бүген иң пычрак сыраханә сыман котсыз бер төскә кергән иде. Иртәнге кояш нурлары тәрәзә аша үтеп бүлмәне яктыртканга, Сәркатип утларны сүндерде дә карта өстәле янына килде. Прокурор алдында яткан бер өем кәгазь акчаларга күзләрен майландырып карап куйды. Акчалар өстендә тагын чек кәгазьләре һәм алтын чылбырлы бер сәгать тә бар иде. Сәркатип тавышын мөмкин кадәр ягымлырак итәргә тырышып әкрен генә: «Туктарга вакыт түгелме икән, әфәнделәр? Сәгать 9 тулды бит», – диде. Аңа беркем дә җавап кайтармады. Уенчыларның үз эшләре эш иде. Сәркатип тавышын күтәрә төшебрәк, тагын сүзен кабатлады: «Әфәнделәр, әйдәгез, залга чыгыгыз. Былай уңайсыз бит инде. Монда чит кешеләр бар. Бүлмәне җыештырырга да кирәк». «Хәзер, Сергей Иванович», – диде, ниһаять прокурор телгә килеп. «Каравылчыны чакырыгыз, булмаса җыештыра башласын. Ә без икенче бүлмәгә күчәбез, шунда уйнап бетерербез». Уенчылар икенче бүлмәгә күченгәч, каравылчының кызлары бүлмәне җыештыра башладылар. Карта уенында катнашмаганнарның берсе Гәрәй мырза янына килде дә: «Уен ничек булды соң, Гәрәй Александрович?» – дип сорады. «Ничек дип әйтергә? Начар түгел. Ярыйсы гына карталар чыккалады», – диде Гәрәй мырза сер бирергә теләмичә. «Ахры начар булмагае диюем, Гәрәй Александрович. Марусенькадан колак кага күрмәгез». «Ул мәсьәләдә безнең адвокатка борчылмаска мөмкин», – диде алар янына килеп җиткән икенче берәүсе, сүзгә катышып. «Аны бүген бөтенләй чишендерделәр. Хәтта портсигары белән сәгатен дә прокурорга оттырды». Былай фаш ителәсен көтмәгән иде Гәрәй мырза. Шуңа күрә ул, нишләргә соң дигән сыман, кулларын гына җәйде һәм, бер сүз дә дәшмичә, зал ишегенә таба юнәлде. Сәркатип бермә билле казаки кигән алпавытка ниндидер кәгазьләр тоттырды. Узган төннең киңәш бүлмәсендә мөхтәбәр присяжныйлар тарафыннан төзелгән дип уйланылган, ә чынында хөкем Сәркатибе бер үзе төзегән хөкем карары иде бу. Гаепләнүчеләр һәм аларның кардәш туганнары хөкем залында кичтән нинди рәвештә торып калган булсалар, иртәне дә шунда ук шул рәвешләрендә каршы алдылар. Вөҗдан боерганча, закон кушканча хөкем итүчеләрнең гадел карарын көтеп, алар төннең төн буе урыннарыннан да кузгалмыйча борчылып, шомланып утырганнар иде. Һәм менә тагын кыңгырау чылтырады, тагын таләпчән аваз ишетелде: «Суд килә, торыгыз!» Хөкем ияләре һәммәсе дә үз урыннарына утырышкач, әлеге алпавыт үз тавышыннан үзе уялгандай, ашыгып һәм аерым сүзләрне авыз эчендә йотып калдырып, хөкем карарын укырга кереште. «Фәлән кеше, фәлән җинаятләре өчен законның фәлән статьясы буенча гаеплеме?» Тамак кибүдән аз гына тукталып тору, аннары кыска җавап: «Әйе, гаепле». «Фәлән кеше, гаепле». Тоткыннарның һәммәсе дә гаепле иде, билгеле. Һәм һәр гаепкә законда аерым статья табыла бара иде. Ә шул статьялар нигезендә соңыннан аларның һәрберсенә котылгысыз, дәһшәтле хөкем карары үсеп чыкты.
Гаепләнүчеләрнең күбесенә 10 елдан 20 елга кадәр төрмә җәзасы бирелде. 5 кеше, шулар исәбеннән Фәхри, гомерлек каторгага хөкем ителде. Аеруча куркыныч җинаятьчеләр дип табылганнарына прокурор үлем җәзасы таләп иткән булса да, суд аның белән килешмичә һәм беркадәр мәрхәмәтлек күрсәтеп, үлем җәзасын гомерлек каторга белән алыштырды. Бары тик Таҗига гына андый шәфкать, мәрхәмәт күрсәтелмәде. Аны дарга асарга хөкем иттеләр. Хөкем карарын ишеткәч, ул ирексездән ыңгырашкандай бер тавыш чыгарды һәм аяк богауларын өзәргә омтылган сыман алга тартылып куйды. Ләкин богау чылбырлары нык иде. Алар тонык аваз чыгарып, бары шыкылдап кына куйдылар. Һәм бу шыкылдауга шундук залда үксеп елаган хатын-кыз һәм бала-чага тавышлары килеп кушылды. Судьялар, присяжныйлар һәм залдагы халык бер-берсен кысрыклап урамга агылды. Урам як ишегенең баскычыннан төшкәндә, присяжныйлардан берсе, күзенә сөрмә тарткан татар агае, кинәт тукталып калды да, баскыч төбендә сөйләшеп торучы бер төркем кешеләрнең сүзләренә колак салды. Бер крестьян карты, күрәсең, каторгага хөкем ителүчеләрнең кайсынадыр әти тиешле кеше, үз янындагы кешеләргә: «Актык атымны сатып, адвокат ялладым, барыбер файдасы булмады, акчасы гына әрәм китте», дип зарланып тора иде. Присяжный якынрак килеп: «Гөнаһлы булма, абзый кеше», дип крестьянны сүздән бүлдерде. «Улың катырак җәзадан котылганы өчен рәхмәт әйт. Югыйсә аңа дар агачы тиешле иде, беләсең килсә. Син яллаган мөселман адвокатта менә безнең ишел мөселман присяжныйлары гына аны үлемнән йылып калды. Зарланма, абзый, булганына шөкер итеп, Аллаһы Тәгаләгә рәхмәтеңне укы», диде. Гәрәй морзаның улына язган хаты. Кадерле улым Илдерхан, иң элек без, синең маман, мин һәм башка туганнар сиңа күп сәлам җибәрәбез. Барыбыз да исән саулар, тик әниең генә гадәттәгечә бераз баш иянәге белән җәфалана. Шулай да син артык борчылма, әниеңнең холкын беләсең бит. Аның ул авыруы бер дә юктан башлана торган. Монысында кер юучы хатын аның капотын утюг белән яндырган иде. Иянәге менә шуннан башланды. Башка еллардагы тәҗрибәдән чыгып фикер йөртсәк, берәр көннән бөтенләй тазарып җитәр дип уйлыйбыз. Терелгәч, ул сиңа үзенең Морза Икрамовларда алып барган сөйләшүләре турында вагы төягенәчә язып җибәрер әле. Кайбер нәрсәләр хакында хәзер үк хәбәр итә алам. Бирнә итеп алар Куш елга хуторын бирергә уйлыйлар. 3000 дисәтинә җир һәм урман. Айгыр мәсьәләсендә бераз комачаулык чыкты. Карт Морза бик кәҗәләнә, бирәсе килми. Сиңа Акбәкәлне күрергә язмастыр ахры. Аңлыйм сине. Ул айгырга син Сара туташка кызыкканнан да ким кызыкмый идең. Ләкин нишлисең? Үзеңә дә яхшы аңлашыладыр. Куш елга майлы калҗа ул. Аны капканда йотар чамаңны белеп кабарга кирәк. Монда ниндидер айгырлар белән эшне катлауландырырга һич ярамас шикелле. Әйдә, кадалып китсеннәр айгырлары белән, карт Морзаның тамагына кадалсын. Башка мәсьәләләрдә синең эшләр майлагандай бара. Көндәшең теге фабрикант малае буш кул белән китеп барды. Сара туташның аны бөтенләй күрәсе дә килми икән диләр. Синең монда кайткач, Икрамовларга визит ясавың бик әйбәт тәэсир калдырды, билгеле. Калганын шәт маман төгәлләр. Пурлабон буш. Кәләшеңнең синең хакта әйткән фикере. Бөтен нәрсәдә яхшы нәселдән булганлыгы күренә. Син канәгатьме, Монфил? Хәзер әйдә бераз фәлсәфә сатып алыйк. Син үзеңнең соңгы хатыңда кайнар һәм акыллы башлар күтәргән яңа идеялар турында язасың. Ләкин дөресен әйтим, мин аларда бер нинди яңалык күрмәдем. Аларның һәммәсе дә күп мәртәбәләр чәйнәлгән нәрсәләр, һәм бигайбә мин аларны инде күптән онытып бетердем. Шуны аңла. Народниклык һәм социалистик идеялар белән саташулар синең белән миңа һич тә килешә торган эш түгел. Үзеңнең борынгы дворяннар нәселеннән икәнлегеңне онытма. Бу беренчедән.
Икенчедән, 3000 дисәтинә җире, урманы булган Куш елганы үз кесәңдә дип саный аласың. Ә өченчедән, мин синең үтенечеңне үтәдем. Күптән түгел округ суды председателе Виктор Иванович белән сөйләшкән идем. Көзен Саратов шәһәренең хөкем палатасында кече прокурор урыны бушаячак икән. Виктор Ивановичның министрлыкта хезмәт итүче туганы бу турыда үзенең хатында язып җибәргән һәм яраклы кандидатура табып куярга сораган иде. Виктор Иванович бу урынга сине тәкъдим итәргә ышандырды. Гәрчә аның әйтүенчә, тәҗрибәсез яшь кешене андый урынга урнаштыру бик кыен булачак икән. Ләкин мин үзем барысы да җайланыр дип уйлыйм. Үзеңә генә әйтәм, Виктор Ивановичның карта уены буенча миңа шактый зур бурычы бар. Бөтен эш хәзер аның, Виктор Ивановичның, министрлыкта сүзе үтү-үтмәү мәсьәләсенә һәм анда эшләүче туганының түрәләр алдында тоткан абруена килеп терәлгән. Син үз факультетыгызда эшләүче һәм югары даирәләрдә ихтирам ителүче күренекле профессор белән танышуың турында язасың. Мин бу эшеңне хуплыйм. Андый кешенең сиңа киләчәктә бик тә кирәк булуы ихтимал. Аның ышанычын казанырга тырыш. Тик кара аны. Аның алдында соңгы хатыңда язган теге сүзләрне лыгырдый күрмә. Юкса бөтен карьераңны харап итәрсең. Синең киләчәк язмышыңа комачаулардай тагын бер нәрсә бар. Ул да булса синең мөселманлыгың. Ләкин ахыр чиктә моны җиңел генә хәл итәргә мөмкин булыр дип уйлыйм. Әгәр карьераң таләп итсә, уйлап нитеп торма, тот та православие диненә күч. Без мамам белән бу турыда берни ишетмәгән, белмәгән булып күренергә тырышырбыз. Хәзер син үзең дә аңлыйсыңдыр. Миндә ятиең алдыңда сиңа үз атеизмыңны яшерергә һич кирәк булмаган. Дин мәсьәләсендә мин һәрвакыт тулы ирекне якладым һәм яклыйм. Котылгысыз хәл килеп чыкканда, моны бернинди икеләнүсез эшләргә кирәк. Әлбәттә, Сара туташ белән алдан сөйләшеп кую мәслихәт. Ул акыллы кыз бу адымыңның котылгысыз икәнлеген аңламый калмас. Ә менә карт морзаны күндерү читенрәк булыр. Ишеткәч пыр тузачак карталаша. Ләкин ничек кенә уйлама, бу мәсьәләләрнең икесе дә бер-берсенә торырлык. 3000 дисәтинәне кулга төшерү никадәр яхшы булса, прокурорлык урынын алу да шул кадәр яхшы. Билгеле, бу ике куян артыннан куганда, иң элек беренчесен эләктерү турында күбрәк кайгыртырга кирәк. Беренчесе эләксә, икенчесе аның кулга үзеннән үзе килеп керәчәк. Noblesse oblige. Хәл шулай куша. Менә шул кагыйдәне тагын бер кат исеңә төшерер өчен язам мин буларны, Илдерхан. Син дворян нәселеннән чыккан кеше, онытма моны. Социализм һәм либерализм юнәлешендәге яшьлек хыялларыңны хәзергә башыңнан чыгарып ташла. Алар качмас, вакыты белән җитешерсең әле. Иң беренче бурыч – карьера һәм җәмгыятьтә ышанычлы урын яулау. Каһәрләнгән, изелгән халык файдасына эшләргә, аңа ярдәм кулы сузарга соңыннан да өлгерерсең. Кеше туганнарга карата булган җан әрнеткеч ул кызгану хисен күптән түгел минем үземә дә кичерергә туры килде. Дистәләгән кеше, ярдәм итәрдәй бердән-бер яклаучыларын тапкандай, ялварулы күзләрен миңа төбәгән иде. Ничек инде шул кешеләргә ярдәм кулы сузудан баш тартмак кирәк? Мин сиңа округ судында каралган актыккы эшем турында әйтәм. Әйе, переписка каршы бунт күтәргән 17 мужик, ярым хайван хәлендә яшәүче, кара надан 17 мужик, соңгы өметләрен баглап, ялварулы күзләрен миңа төбәгән иде. Намусыма хилаф китермичә әйтә алам, 1000 сумлык гонорары да түгел, гәрчә 1000 сум ишне тишми. Гаепләнүчләрнең очраклы рәвештә һәммәсе мөселман булуы да түгел, ә ниндидер ашкынулы эчке бер илһам миңа судьяларны җиңеп чыгарга көч бирде. Прокурор гаепләнүчләргә үлем җәзасы таләп итте. Ә мин үземнең ялкынлы, тетрәткеч чыгышым белән аларның гомерләрен саклап калдым. Әгәр дә безнең матушка Россиядә Европа илләрендәге кебек мәшһүр адвокатларның нутыкларын стенография юлы белән язып ала торган булсалар, ул чакта башымны чабарга бирәм, минем бу чыгышымны Демосфен яки Цицерон әсәрләрен өйрәнгән шикелле мәктәпләрдә өйрәнерләр иде. Хәер, бунтта катнашучыларның берсен суд шулай да асарга хөкем итте.
Ләкин бу очракта судьялар хаклы иде. Үз гомерендә берничә тапкыр кеше үтергән, төсе кыяфәте белән дә бернинди кызгану хисе уятмый торган ниндидер йырткыч сыман бер әдәм иде ул. Хәтердән чыга язган, Рекс тагын авырый. Мари башы беткере ишеккә кысып аның аягын сындырды. Ветеринар чакыртып даваларга туры килде. Марина әлбәттә шундук өйдән сөрдем. Гомумән бәлә булды ул асрау кызлар. Күптән түгел яңасын яллаган идек тә, торып китә алырмы юкмы билгесез әле. Син әниеңнең холкын беләсең бит. Чибәрме соң дип сорыйсың килә инде синең? Тынычлан, Маридан чибәррәк. Ярый, сиңа исәнлек-саулык, уңышлар телим. Хатны ешрак язып тор, маман борчылмасын. Сине яратып калучы әтиең Әхмәтгәрәй Алтынбаев. Борынгы татар морзалары нәселенең соңгы буын вәкиле, Петербург университетының хукук фәннәре факультеты студенты Илдерхан Алтынбаев холкы гадәтләре, дөньяга карашы белән үзенең җилкуар табигатьле әтисеннән нык аерылып тора иде. Моның шулай икәнлеген Илдерханның әтисенә язган җавап хатыннан да ачык күрергә була. Илдерхан Алтынбаевның әтисенә язган хаты. Кадерле папа, хатыгызны алып бик шатландым. Тик маманның мигрен белән авырып китүе генә мине бер кадәр борчуга салды. Ләкин ул инде терелгәндер дип уйлыйм. Һәм якын көннәрдә миңа үзен һәр вакыт ихтирам итүче, яратучы улына мәхәббәт хисләре белән тулы назлы бер хат язып җибәрер дип өмет итәм. Кызганычка каршы сезгә карата, кадерле папа, ул дәрәҗәдә үк ихтирам сакларга туры килмәстер. Ни өчен дисәгез, сәбәбе шул. Сезнең күп кенә фикерләрегез миңа бәхәсле тоела. Ә кайсы бер киңәшләрегезне исә мин ачыктан-ачык кабул итә алмыйм. Гомумән, соңгы хатыгыз белән сез мине бик нык гаҗәпкә калдырдыгыз. Уңышлы тамамланган ниндидер бер хөкем процессы гына Әхмәтгәрәй Алтынбаев шикелле үтә азартлы карта уенчысын яшел пыстау ябулы өстәлдән айырып, аны Бисмарк шөһрәте артыннан куучы бер философка, сәясәтчегә әверелдергәндер дип һич тә ышанасы килми. Юк белән баш ватып маташмыйсызмы икәнсез, кадерле папа? Сез үзегез үк бит хатыгызда күп мәртәбәләр чәйнелгән нәрсәләр, һәм мин аларны инде күптән онытып бетердем дип язып китәсез. Ә чынлыкта ул нәрсәләр, ягъни народниклык, социализм турындагы мәсьәләләр шактый катлаулы бит. Аларны ниндидер кайнар, акыллы башлар уйлап чыгарган дип кенә карау зур ялгышлык булыр иде. Сез заманнан артта кала барасыз, кадерле папа. Һәм әгәр сезне хөрмәт итүче улыгызга үз нәүбәтендә файдалы киңәш бирү хукукы тапшырылса, ул сезгә хәзерге әдәбияттан кайбер нәрсәләр укырга киңәш итәр иде. Хәзерге әдәбияттан дим, чөнки иске классиклар Тургенев, Гончаров, алар инде үткән дәвер. Ә менә Чехов, Максим Горький әсәрләре белән танышу сезгә зыян итмәс иде. Икрамовлар мәсьәләсе бик четерекле мәсьәлә. Аны хәл итүне тулысынча хатын-кызлар кулына тапшырырга кирәк. Бу мәсьәлә белән маман шөгыльләнсен. Тик монда бер күңелсез моментны гына әйтеп үтәсем килә. Сез артык мавыгып китеп булса кирәк, айгыр белән минем булачак кәләшем арасында урынсыз чагыштырулар ясыйсыз. Бу мине бик рәнҗетте. Андый чагыштыруларның туган әтием хатында китерелүе генә мине хәзер кискен сүзләр әйтүдән тыеп тора. Инде 3000 дисәтинә җир мәсьәләсенә килик. Монда да мин сезнең фикерләр белән килешә алмыйм. Ул 3000 дисәтинә буламы, булмыймы, анысы артык әһәмиятле түгел. Булса яхшы, булмаса хәере белән. Минем өчен иң мөһиме Сара туташ. Миңа ул кирәк. Һәм киләчәк язмышымны хәл иткәндә дә ул минем беренче киңәшчем булачак билгеле. Хезмәт урыны анысы инде бөтенләй вак мәсьәлә. Сездән Виктор Иванович белән сөйләшеп карарга үтенүем, ул бары гадәттәге бер кармак салу гына. Казан округ судында вакансия булмасмы дию генә иде. Әгәр шулай булып, Сара туташтан да ризалык алына икән, мин әлбәттә каршы түгел. Әйдәгез, үз улыгызны прокурор ясагыз алайса. Шулай ук мин сезнең карьера белән дин арасындагы мөнәсәбәтләргә кагылышлы фикерләрегезгә дә кушылам. Бу мәсьәләдә мин тулысынча сезнең яклы. Ләкин минем киләчәктә прокурор булып эшләвем халыкка кулымнан килгәнчә ярдәм итү турындагы омтылышларыма һич кенә дә комачауламаячак. Киресенчә,
минем рәсми прокурорлыгым социализм юлындагы идеяларымны гамәлгә ашыру өчен зур мәйдан гына ачачак. Сизенәм, сез миннән канәгать түгел. Ата кеше буларак, сезнең миңа ниндидер файдалы киңәшләр әйтәсегез килә. Шулай да калдырыйк без ул үгет-нәсихәтләрне, папа. Ышаныгыз, мин инде үзем өчен үзем җавап бирә алырлык кеше. Бер мисал китерергә рөхсәт итегез. Күптән түгел миңа иптәшләрем алдында исламда варислык хокукы дигән темага доклад ясарга туры килде. Докладның гадәттән тыш уңыш казануын һәм юриспруденциядәге катлаулы мәсьәләләрне хәл итү юлында яңа перспективалар ачуын язып тормыйм. Хикмәт анда түгел. Мәсьәләне өйрәнү усуллары, кулланылган чыганаклар иң мөһиме менә нәрсәдә. Баязит ахунның Казан мәдрәсәсендә укучы шәкерт улы аша мин Фараиз дигән кызыклы бер китапка тап булган идем. Анда исламның варислык хукукына карата төп карашлары, кагыйдәләре тасвир ителә. Моңарчы без шәкертләрдән көлә генә торган идек. Урта гасырның беркемгә кирәксез хикмәтләрен, хурафатларын өйрәнүгә шулкадәр көч, энергия сарыф итүләре өчен аларны кызгана торган идек. Безнең беребез дә моңарчы ул серле дөньяга җентекләбрәк карарга тырышмаган икән. Анда безнең күңелне җәлеп итәрдәй нәрсәләр дә бар икән. Мәсәлән, шул ук Фараиз китабы буенча, сүз уңаенда әйтеп үтим, Баязит ахун улы белән без ул китапны урысчага тәрҗемә иттек. Тапкырлау җәдвәлен өйрәнергә була. Мәдрәсәләрдә туган телнең грамматикасын өйрәнүгә игътибар ителми. Аның каравы анда гарәпчәне яхшы үзләштерергә мөмкин. География, табигать белеме шикелле, гимназиядә укытыла торган фәннәр мәдрәсәдә үтелмәсә дә, шәкертнең көндәлек азыгы булган схоластиканы өйрәнү анда тиешле югарылыкка куелган. Ниһаять, анда диалектика укытыла. Мәдрәсәдә ул мантыйк, ягъни логика исеме белән йөри. Аны укытуда шактый зур җитешсезлекләр, системасызлык хөкем сөрә сүрүен. Шулай да бу чын мәгънәсендә диалектика. Ә сезнең папа шундый фән турында кайчанда булса ишеткәнегез бар идеме? Ышанып әйтә алам, ишеткәнегез юктыр. Диалектика сүзе сезнең өчен Фараиз китабы кебек үк безнең мәдрәсәләребез, шәкертләребез кебек үк чит-ят нәрсә, шулай бит? Ә безнең өчен бу мәдрәсәләр яшьләрне тәрбияләү урыны. Киләчәктә татар дөньясы гомуми мәдәният процессына килеп кушылгач, ул яшьләр тарих сәхнәсендә үз рольләрен уйнарлар әле. Хат шактый озынга сузылды бугай, ялыктырып бетергәнмендер сезне, кадерле папа. Җибәрелгән 200 сум өчен зур рәхмәт. Маман аны мин сораганны да көтмәстән үз белдеге белән җибәргән. Әмма ул бик вакытлы килеп җитте. Чөнки тегүчеләрдән яңа мундирымны барып аласым бар иде. Сезгә сәламәтлек һәм озын гомерләр телим. Түбәнчелекле ихтирам белән, улыгыз Илдирхан. Бу хатны алганда Гәрәй морзаның картада зур акча оттырып, кәефе бозылган чагы иде. Хат аның кәефсезлеген тагын да арттырып җибәргәндәй булды. Ул кабинеты буенча әрле-бирле чабып йөргән хәлдә, улы исеменә ярсулы сүзләр яудырга тотынды. Ах, көчек! Авызыннан ана сөте кипмәгән үз әтисенә фәлсәфә сата бит. Фәлсәфәдә минем азу тешләрем чыккан инде, туганкай. Мине өйрәтәсе юк, каян килгән социалист. Карарбыз әле. 3000 дисәтинә җир утарга хуҗа булгач, анда нинди социализм үрчетерсең икән? Бөтенләй икенче көйгә җырларсың әле. Ул шулай сөйләнә-сөйләнә аш бүлмәсенә чыкты. Якын тирәдә хатыны мазар йөрмиме дигәндәй, колак салып тыңлап торды. Аннары буфеттан коньяк алып, рюмкасын мөлдерәмә тутырды да, ачулы бер тәвәккәллек белән аны авызына каплады. Әфлисун кисәге капты, асрау кызны чакырып аңа: "Мине сорасалар, имениясына китте диярсең", диде һәм кире борылып кабинетына керде. Диванына чалкан сузылып ятты да, нәфрәт тулы күзләрен түшәмгә текәде.
Мәхмүд Галәү. Мөхаҗирләр. Унберенче бүлек. Таш җәелгән урам уртасыннан төрмәгә таба багау чылбырларын чыңлатып чабаталы тоткыннар өстерәлә. Саф артыннан һәм як-яктагы тротуар кырыйларыннан чал чәчле картлар, урта яшьләрдәге ирләр, сабыйларын кулларына күтәргән хатыннар һәм әниләренең итәкләренә ябышкан бала-чага төркеме атлый. Булар тоткыннарның якыннары, кардәш ырулары. Алар сафта баручыларга сүз катмакчы булып, әледән-әле тоткыннарга якынлашалар. Әмма кылычларын яланга чылындырып тоткан солдатлар ачылы сүзләр белән җикеренеп, аларны һаман саен читкә куатыралар иде. Урам буйлап үтеп-сүтеп йөрүчеләрнең беришесе гаҗәеп тамаша күргәндәй кинәт туктала да, башын чайкап, бик озак шушы тоткыннар төркеменә карап кала. Ә икенче беришесе киресенчә, тоткыннарның багау чылбырларын өзеп, өскә ташлануларыннан курыккандай, адымын кызулый, бу урыннан тизрәк китәргә ашыга иде. Ә тоткыннар әйтерсең лә аларга игътибар да итмиләр. Башларын игән хәлдә алга таба бара бирәләр. Көн аяз, матур, күк йөзеннән кояш үзенең җылы нурларын сибә. Менә алда төрмәнең биек таш стенасы, зур тимер капкасы күренде. Тоткыннар туктадылар. Капка янында сакта торучы солдат та туктап, килүчеләргә күз кырые белән генә карап куйды. Аннары яңадан салмак адымнары белән әрле-бирле йөренергә тотынды. Конвойчылардан берсе йодрыгы белән капканы шакыды. Капка тимерендәге бәләкәй тишектән сыңар күз күренде. Аннары зур булмаган шакмаклы капка ачылып, аның уентыгында җирән чәчле, сипкел битле надзиратель башы калкып чыкты. Ул конвойчы белән нәрсә турындадыр пышылдашып алды да, тагын күздән югалды. Шул ук минутта авыр эшермәне шудырган һәм кыңгырау чылтыраган тавыш ишетелде дә, капканың бер ягы шыгырдый-шыгырдый иңеләй ачылып китте. Тоткыннар белән конвоирлар эчкә уздылар. Алар артыннан капка шап итеп яңадан ябылды. Ләкин тоткыннар төрмәнең ишек алдына ук кереп җитмәгәннәр иде әле. Алар килеп кергән җир таш бина астындагы гөмбәзле тар аралык булып, аның икенче башында тагын бер бикле ишек бар иде. Җылы, коры көннәр торуына карамастан, монда шактый юеш һәм черек исе аңкый иде. Югарыдан кечкенә генә электр лампасы сирпегән тонык яктыда тоткыннар аралыкның бер очында дәһшәтле кыяфәттә, ике рәткә тезелеп басып торган кораллы надзирательләрне күрделәр. Бераздан сул яктагы ян ишектән озын гәүдәле, аксыл чәчле, эчкә баткан зәңгәр күзле, сакал-мыегын чиста итеп кырган бер начальник чыкты. «Алып кайттыгызмы?» – дип сорады ул, каядыр түшәмгә карап әйткәндәй. Баягы солдат фуражкасы эченнән бер кагаз чыгарды да начальникка сузды. Тегесе яктыга таба борылыбрак басып, кагаз өстеннән күз йөртеп чыкты. Аннары «Таҗетдин Миңлебаев!» – дип кычкырды. «Мин! Ике адым алга!» Таҗи алга чыгып басты. Аның мәхәббәт, таза гәүдәсе түрә кешенең игътибарын беразга җәлеп иткәндәй булды. Мондый таза әдәмгә бауның тазарагын сайларга туры килер ахры. Дар агачының да аркылы борысын алыштырырга кирәк булыр, дигән кебек, ул бераз уйланып торды. Һәм бөтенесенә ишетелерлек итеп, «Монысын ялгыз камерага, калганнарын элеккеге урыннарына!» дип боерды. Эшермәләр тагын шалтыр-шылтыр шудырылды һәм эчке капка ачылды. Бер көтү надзирательләр сагастында тоткыннар төрмә ишек алдына керделәр. Тимер рәшәткәле кечкенә тәрәзә уентыкларында сакал баскан какча яңаклы ябык йөзләр күзгә чалынды. Рәшәткә тимеренә куллары белән чытырдап ябышкан килеш, алар яңа каторжаннарга күзләрен алмый карап торалар иде. Кайсыдыр камераның тәрәзәсеннән тоткыннарга эндәшеп кычкырган тонык тавыш ишетелде. Таҗи аңа җавап бирергә дип башын күтәргән иде дә, янәшәдән атлаган әзмәвер надзиратель аның бу ниятен сизеп алып, тимер йодрыгы белән Таҗиның ияк астына сукты. Таҗи түземен җыеп, бер сүз дәшмәстән юлын дәвам иттерде һәм таш баскыч буйлап үзенә билгеләнгән камерага күтәрелә башлады.
Менә эшли ул авыз эчендә җыелган канны лач итеп идәнгә төкерде. Шул эше өчен надзирательдән тагын бер типке алды. Авыз-борыннан саркыган кан ияк буйлап киеменә агып төште. Таҗи камерага керде. Битендәге канны күлмәгенең йыртык җиңге белән сөрткәләде дә үзенең ятагына гөрселдәп ауды. Богау чылбырлар чыңы һәм шапылдап ишек ябылган тавыш аның йөрәгенә энә булып кадалды. Каторгага хөкем ителгәннәрне дә тулай камерага кертеп яптылар. Ишек тыштан чыкылдап бикләнгәч тә төрле яктан сораулар ява башлады. Иректә рәхәтме соң? Туганнарыгыз судта булдымы? Алар белән сөйләшә алдыгызмы? Ничә ел бирделәр? Сорауларның күбесенә җавап булмады. Кайсылары нигә сорап торырга инде дигәндәй кул гына селекте, ә икенче берләре авыз эченнән нидер мыгырдап ятакларына килеп утырдылар да башларын игән хәлдә хәрәкәтсез калдылар. Сезнең өчен бүген ипи бирмәделәр. Иртәгә хәтле сезгә ачтырга туры килер ахры, дип никадәр генә сөйләштерергә тырышып карасалар да файда булмады. Алар әйтерсең лә тораташка әверелгәннәр иде. Бу минутта аларның колак төбендә ике генә сүз: «Гомерлек каторга» дигән коточкыч, рәхимсез сүзләр генә яңгырап тора иде шикелле. Ятагына йөз түбән капланып яткан Фәхри янына гомерен караклыкта уздырган бер тоткын килеп утырды. Ул кадәр бетеренмәле син, егет. Яшәргә кайда да мөмкин ләбаса. Төрмә тормышы җиңелдән түгелен, шулай да аңа ияләшеп була. Бер күнеккәч ата-ана йортыннан бер дә ким түгел ул. Хәтта кайбер кешегә аның файдасы да бар. Күп нәрсәгә өйрәнергә була анда. Кыскасы, күпне түзгән, тимерне дә өзгән. Ачулы кыяфәттә камера буйлап әрле-бирле киләп сарып йөрүче икенче бер тоткын ат карагы кинәт туктады да, әлеге кешене сүзеннән бүлдереп: «Син нәрсә ялган сатасың анда, карт пәри?» дип кычкырды. «Бу таш капчыкта алай череп ятасың бик килә икән, ята бир. Анысы синең эш. Тик бүтәннәрнең саруын кайнатма син, яме?» «Ә син ник тыгыласың әле? Мин үз уйлаганымны әйтәм. Тик торсаң яхшырак булыр. Төрмәне мактаганың өчен акча түләмиләрдер ич сиңа». Алар янына тагын бер тоткын килеп туктады. «Үлеп тартасы килә. Абдул, синдә бер шеметем генә булса да тәмәке табылмас микән?» дип сорады ул әлеге ат карагыннан. «Бер шеметем тәмәке өчен үзем җанымны шайтанга сатар идем. Бертеге дә калмады. Бүтән кешедән сора». Ләкин бүтән тоткыннарда да тәмәке юк иде. Тартасы килүдән җен ачуы чыккан Абдулла кинәт тимер ишеккә ташланып, йодрыгы белән аны төяргә тотынды. Ишек күзчегеннән надзирательнең: «Син нәрсә, тилебәрән орлыгы ашадыңмы әллә? Я булмаса карцерны сагындыңмы?» дип җикеренеп кычкырган тавышы ишетелде. «Тәмәке бир, бер генә суырырлык!» дип ялварды Абдулла. Ишектәге күзчек шапылдап ябылды. Ярсуы артканнан арта барган Абдулла исә бөтен көченә аягы белән ишеккә типте дә, нәрсәдән үч алырга инде дигәндәй, бер авык як-ягына каранып торды. Аннары җан фәрманга чабып килеп, тәрәзә тимеренә сикерде һәм шунда куллары белән асылынып калды. Камерада шау-шу куптарган һәм тәртипсезлек тудырган өчен надзирательләр соңыннан Абдулланы алып китеп, бик каты кыйнап кайтардылар. Кыйнауга ул түзде, әммә камерага кайткач, кара чуклы яшел түбәтәен башыннан алып идәнгә бәрде дә, күңел төбеннән ургып чыккан бер сызлану белән: «Әгәр моннан табан ялтыратмасам, баскан урынымда җир упсын менә», дип карганырга тотынды. «Бу зинданда бер сәгать артык утыруыңа караганда үлүең хәерлерәк». Шушы шау-шу эчендә әбәл җиткәнне белдереп шылтыраган кыңгырау тавышы бөтенләй күмелеп калды диярлек. Ачкыч йозаклар шылтырады һәм сакчы надзиратель ишектән башын тыгып: «Әбәткә әзерләнегез!» дип кычкырды. Әбәт ашаганнан соң тоткыннарны ишек алдына йөрергә чыгарга чакырып, тагын 2 тапкыр чаң суктылар. Фәхри урынында ятып калды. Абдулланы надзиратель чыгармады. Бүтән тоткыннар аз гына булса да саф һава сулап, кояш нурында җылынып керү нияте белән тышка ашыктылар.
Ишек алдындагы кечкенә такыр мәйданчыкны төрле яктан берсе икенчесенә 2 адым чамасы ераклыкта торган надзирательләр сафы чолгап алган иде. Шул мәйданчыкта бер-бер атлы тезелешеп, әкрен генә тоткыннар әйләнә. Үзара сөйләшү, сүз кату тыелган. Әгәр сафтагы берәр тоткын адымын әкренәйтсә яки җәһәтрәк атлый башласа, шундук «Тигез атла, кая ашыгасың?» дигән ачулы тавыш ишетелә. Тоткыннардан берәүсе аяк астында ниндидер ялтыравык нәрсә ятканын күреп түбән иелде. Ләкин ул аны алырга өлгермәде. Янәшәдә күзәтеп торучы надзиратель авыр итекле аягы белән тибеп, әлеге тоткынның берничә тешен сындырды. Ишек алдында тагын шау-шу күтәрелде. Һавада йөрү вакыты әле узмаган булса да, тоткыннарны кире бордылар һәм төрткәли кире камерага кертеп яптылар. Тагын 2 тапкыр чаң суктылар. Монысы һавага чыгу өчен башка камераларга нәүбәт җиткәнен белдерә иде. Төрмә капкасы янындагы төркем әле дә булса таралмаган иде. Сакчы солдатның әледән-әле куалап торуына карамастан, алар ярсулы бер үҗәтлек белән һаман капкага якынрак килергә тырышалар. Арадан бер өлгеррәге капка янына ук килеп, кечкенә тимер ишекне әкрен генә дөбердәтте дә: «Эй, дус кеше, әйт әле, туганымны күрергә булыр микән?» дип сорады. «Йөрмә монда, сезнең ишеләр күп булыр монда», дип җавап бирде эчтән кемдер. Ә җыелган халык барыбер таралышырга уйламый иде әле. Берәүләр урамның каршы ягына күчеп, тәбәнәк таш койма буена тезелешеп утырдылар да, биштәрләреннән ипи, суган ише барлы-юклы ашамлыкларын чыгарып, тамак ялгарга керештеләр. Төннең йокысыз уздырган икенче берәүләр исә бераз ял итеп алмакчы булып җиргә сузылып яттылар. Әммә тегеләренең тамагына азык үтмәсә, буларының күзенә йокы кермәде. Фәхринең хатыны Мәфтуха да шушы төркемдә иде. Ул баш яулыгының күз яшенә чыланган бер почмагы белән йөзен каплап, тротуар кырыена утырган да тирән уйга баткан иде. Бәләкәй кызының «Әти ник чыкмый инде? Аны әле озак көтәрбезме?» дип йөдәтүен ул әйтерсең лә ишетмәде дә. Хәер, ишетсә дә, ул аңа нәрсә дип җавап бирсен? Ул арада төрмә ишек алдында тагын кыңгырау чылтырады. Капка төбендә торучы сакчылар да инде берничә мәртәбә алышынган иде. Ерактан завод гудогы тавышы ишетелде. Кичке гыйбадәткә чакырып чиркәү чаңы сукты. Кошлар ояларына кереп пыстылар. Эңгер-меңгер куерганнан куера бара иде. Ниһаять көн бетеп, тирә-якка төнге караңгылык инде. Тротуарда өелешеп утырган крестьяннар яныннан карт бер надзиратель узып китте. Китә-китешли ул аларга: «Монда ятып сез бернигә дә ирешмәссез. Күрешү өчен атнага 2 генә көн билгеләнгән. Постоялый дворга барыгыз да ял итегез. Ә шимбә көнне килерсез. Шул чакны кертерләр», дигән сүзләрен әйтеп үтте. Арып, җафаланып беткән кешеләр өчен бу бүген ишетелгән бердән-бер юанычлы сүз булды. Җир өстенә төнге караңгылык төште. Төрмә камераларында барысы да йоклыйлар. Хәтта йокламаганын да юри йоклаганга сабышып ята. Тик коридорда надзирательләрнең ютәлләве, ачкычлар чылтыравы, сакчыларның таш идәнгә дөп-дөп басып йөрүләре генә ара-тирә бу тынлыкны бозып куйгалый. Фәхригә дә күзен йомган булуына карамастан йокы кермәде. Аны тынгысыз уйлар биләп алган иде. Ул үзенең бөтен тормыш юлын башыннан кичереп, анда булган төрле хәлләрне аңларга, шул хәлләрдән үзе өчен файдалы нәтиҗәләр чыгарырга тырыша иде. Менә аның сабый чагы. Катыкка буялган өчен әнисе юри генә әрләгән була. Менә ул урамга, иптәшләре янына кузна уйнарга чыга. Яки менә язын карлар эри башлагач, герләвек суында такта кисәгеннән ясаган көймә, караплар агызып уйный. Сабантуй вакытларында ул өй борынча йөреп күкәй җыя. Кайчакны җиргә кечкенә чокырлар казыйсың да, күкәйләрне шул чокырларга саласың. Аларны аннан чүпрәк туп белән ерактан бәреп чыгарырга кирәк. Әгәр күкәй ватылса, исең китми. Шундук балчыгын ие белән алып авызыңа кабасың. Тупны алар иске түбәтәй ишенә чүпрәк тутырып ясыйлар иде. Андый туп белән урамда атышып уйнарга бик күңелле була торган иде. Сабан туйларда көрәшеп йөрүләре,
ат чабышларында катнашулар, азмыни бала чакта андый күңеллелекләр. Яки менә чәчү вакыты. Фәхри тырмага чыга. Төннәрен ат сакларга йөри. Төнге учаклар, көлдә пешкән тәмле бәрәңге. Көннәр җылына төшкәч, су кыйнулар башлана. Аннары җиләк-җимеш пешә. Олылар белән бергә печән чабарга, уракка йөрүләр дә күңелле. Көзен Фәхри шаралы уйный. Урамның бер очыннан икенче очына кәшәкә таягы белән суга-суга агач шара куа. Иртәләрен култык астына утын агачы кыстырып, Әкрәм карый өенә сабакка йөри. Аннан кайткач, зырылдавык ясап, аны сарай кыегына менгереп кадаклый да, сокланып карап тора. Җил чыктымы, зырылдавык әйләнергә, зырылдарга тотына. Каз өмәсенә җыелган кызлар өчен дә берәр шуклык әзерләп куя ул. Тазартылган каз куыкларын эреп тутыра да, кеше күрмәгәндә генә аларны сәкегә җәйгән көрпәләр астына тыгып куя. Кызлар аны-моны уйламастан утырыша башлыйлар. Һәм шул вакыт шарт-шырт итеп куыклар шартларга тотына. Кызлар оялуларыннан кызаралар, бөтен тирә-якта шаяру, көлү тавышлары яңгырый башлый. Тик менә Фәхринең әтисе үлеп китте. Шуның белән бергә ваемсыз бала чакта артта калды. Тормыш бермә-бер авырлашып, Фәхри батраклыкка ялынырга мәҗбүр булды. Шулай да яшьлек инде ул, һаман үзенекен итә. Эштән никадәр генә арып кайтмасын, Фәхри барыбер урамга, иптәшләре янына ашкынды. Тальян моңына кушылып җырлар җырлады, аулак өйләргә йөрде. Аннары качып-пысып кына кызлар белән очраша башлады. Малайлар аша алар белән хатлар алышу, Саҗидәгә күз төшү, аңа булган беренче мәхәббәте һәм күңел кайту. Саҗидә аны яратмады, Сафаны сайлады. Шуннан Мәфтухага ияләшү. Туй, йорт салу мәшәкатьләре. Аннары коточкыч бәлә-казалы ачлык елы килде. Бөтен кыш гайрәт яшәү өчен, белгән хуҗалыкны торгызу өчен сарыф ителде. Ачлыкны уздырып, тормышны инде җайга салам гына дигәндә, тагын бер бәлә килеп чыкты. Бунт, чуалышлар кузгалды. Төрмә, хөкем залы, һәм менә нәтиҗәсе – каторга, богаулар. Кызы белән Мәфтуха иректә, ә ул монда, төрмәдә. Таҗине әнә үлем үк көтә инде. Болытлар арасыннан ай калкып чыкты да, көмеш нурларын тәрәзә аша камера эченә сирпеде. Шул вакыт ишек алдында ниндидер ыгы-зыгы башланды. Кемнәрнеңдер үзара сөйләшкән тонык тавышлары ишетелде. Коридордан таш идәнгә дөп-дөп басып надзирательләр чабып узды. Күрше камерада стена төеп кычкырган ачулы тавышлар яңгырады. Тавышка йокыдан уянган Абдулла башын күтәрде дә, Фәхринең уяу ятканын күреп, «Ишетәсеңме? Ишек алдында нидер бар?» дип пышылдады. «Әйдә, тәрәзәдән үрелеп карыйбыз. Син җилкәңне куеп торырсың. Богаулы килеш барыбер үзең менә алмассың бит». Фәхри богау чылбырлары шалтырамасын өчен аяк очларына гына басып, тәрәзә каршына килде һәм гәүдәсен ия төште. Абдулла аның җилкәсенә менеп басып, куллары белән тәрәзә рәшәткәсенә тотынды да, салкын ай нуры яктырткан ишек алдына карады. «Кемнедер асарга алып баралар бугай», – диде ул. Ләкин сүзен әйтеп бетерә алмады, астан каты итеп кычкырган тавыш ишетелде. «Хушыгыз, дуслар! Үлемгә барам! Хуш, Фәхри! Сау бул!» Бу Таҗи иде. Тавышка бөтен төрмә уянды. Тоткыннар дулкынлана, шаулаша башладылар. Абдулла акылдан шашкан кешедәй кызу-кызу атлап, камераны айкап йөренергә тотынды. «Әй син, урыныңа ят, сукин сын!» дип кычкырды аңа надзиратель, ишек тәрәзәчегеннән борынын күрсәтеп. Ләкин Абдулла аның җикеренеп кычкыруына игътибар итмәстән, киләп сарып һаман йөрүендә булды. Ә Фәхри боргалана өзгәләнә, идәндә аунап елый иде. Таҗи солдатлар сагы астында төрмә ишек алды аша узып, түрдәге ташландык агач сарайга якынлашты да эчкә керде. Керосин лампасы белән яктыртылган сарай эчендә шактый салкын һәм тынчу ис килә иде.
Таҗиның күзе дар агачының аратасына бәйләп куелган бауга төште. Бау яңа һәм әйбәтләп сабынланган булганга шып-шыма иде. Бер читтә берничә кеше басып тора, ярым караңгы почмакта аларның гәүдәләре томан аша күренгән шикелле шәүлә сыман бер тәэсир калдыра иде. Таҗине дар агачы янына китереп бастырдылар. Ул үзен тыныч тотты. Кушылганның һәммәсен җиренә җиткереп үтәде. Шул чакны ниндидер тоткарлык булып алды. Таҗи башын борып, күләгәдә басып торучы кешеләргә җентекләбрәк карады. Төрмә начальнигы белән прокурорны ул бик тиз таныды. Ә менә алтын кысалы күзлек, эшләпә кигәне кем икән? Анысын Таҗи һич кенә дә хәтеренә китерә алмый иде. Шунда янәшәдә үк кораллы солдатлар баскан. Солдат булсам, миңа да шулай кеше асканны карап торырга туры килер иде микән, дип уйлап алды Таҗи. Һәм бу уеннан шундук тетрәнеп китте. Ул солдатлардан күзен алып, башын икенче якка борды. Буларның һәммәсеннән читтә, ялгызрак рәвештә кызыл сакаллы, эшкә баткан авызлы, чалма чапан кигән мулла басып тора иде. Теге вакытны судта ул шаһитларны ант иттергән иде. Ә бирегә нигә килде икән ул? Нәрсә кирәк икән аңа монда? Үз алдына уйга чумган Таҗи ниндидер мыгырдану тавышы ишетеп башын югары күтәрде. Һәм башта аңламыйчарак торды. Хөкем карарын укыйлар икән. Россия империясының император галиҗәнәпләр указы буенча Казан округ суды. Сүзләре аңлашылмаса да, карарның мәгънәсенә яхшы төшенде Таҗи. Бөтенесе хәл ителгән бит инде, нигә укып торырга? Газабы озаграк булсын диюләре микәнни, дип уйлап куйды ул. Шул вакыт каяндыр караңгыдан кызыл күлмәкле, куе көрәк сакаллы, йөзенең югары өлешен кара битлек астына яшергән палач килеп чыкты. Палачның кушуы буенча Таҗи дар агачы астында торган урындыкка менеп басты. Буларның барысында ул тыштан бик тыныч кыяфәттә, төгәл итеп башкарды. Палач тиз, ашыгыч хәрәкәт белән бәз капчыкны тоткынның башыннан кигезде дә, муенына элмәкле бау салды. Һәм аяк баскан урындыгын тартып алырга дип түбән иелде. Нәкъ шул минутта Таҗи бөтен көченә талпынып, палачның күкрәгенә аягы белән типте. Палач чайкалып китеп җиргә капланды. Кискен хәрәкәттән аяк астындагы урындык та бер читкә тайпылды. Һәм Таҗи ике багана уртасында һавада асланып калды. Соңгы мизгелдә аның «Канычкечләр!» дип кычкырган гырылдавык тавышы яңгырады. Аннары үлем газабы башланды. Эш тәмам булгач, башына эшләпә кигән баягы кеше асылган гәүдә янына килде дә кан тамырын тотып карады. «Үле!» дип нәтиҗә ясады ул бераздан. Алдан әзерләнгән рәсми акт кагызына кул куйгач, һәммәсе дә сарайдан чыктылар. Бары палач кына мәйеттән чикмәне белән күлмәген салдыра калды. Каторгага озатылыр алдыннан Мәфтухасы белән күрешкәч, Фәхри аңа беренче сүз итеп «Таҗи абзыйны астылар» дип белдерде. «Астылар?» дип кабатлап сорады Мәфтуха. Һәм аның йылы-йылы шешенеп беткән йөзе көзән җыергандай тартышып куйды. Мөхаҗирләр.
12-нче бүлек. Мәүлә Кылы авылы бөтенләй диярлек бушап калды. Ерак сәфәргә чыгарлык акчасы яки акча юнәтү өчен сатарда әйбере булмаган ярлы ябага һәм көр тормышлы мулла мәзин куштаннар гына урыннарыннан кузгалмадылар. Калганнары әкренләп һәммәсе дә китеп беттеләр. Чыпта кап сугучылар әлеге ярлы ябага халыктан булганга, Сабирҗан мәзиннең сәүдә эшләре элеккечә шәп бара. Чөнки аңа яңа чыптачылар яллау турында кайгыртырга кирәкми иде. Ә менә Шәмси мулла белән Остабикәгә читенрәк туры килде. Авылның иң уңган кызлары Остабикәгә кызыл башлы сөлге тастымал, искәтер һәм башка шуның ишен нәрсәләр тукучылар һәммәсе дә Төркиягә күченеп киткәнлектән, моңарчы зур табыш биргән кәсеп кисәк кенә тукталды да куйды. Остабикә хәтта шул кайгыдан авырып китеп түшәккә үк ятты. Шундый көтелмәгән мәшәкатьләр, борчулы уйлар белән башы каткан Шәмси мулла уй-фикерләрен билгеле бер тәртипкә китереп булмасмы дип, көннәрдән бер көнне басуга чыгып китте. Инде саргая башлаган һәм яхшы уңыш вәгъдә иткән иген кырларын әйләнде, ындырга кереп чыкты. Күз алдында җәелеп яткан бу хозурлык, байлык гадәттә аны тынычландыра, уй-фикерләренә ачыклык кертә торган иде. Әммә бүген күңел тынычланмады. Миндә кайнаган чуалчыклар бетмәде. Өйгә кайткач та ул, нәрсәгә тотынырга белмичә, аптырап йөрде. Аннары чарлакка менеп, ефәк палас өстенә өеп салынган калын китапларын актарырга тотынды. Бер китапны кулына алып, күзенә чалынган беренче җөмләләрне укырга кереште. Ләкин укыганының мәгънәсен аңламады. Шуннан соң ул яңадан түбән төште. Чуар бизәкле бохар каләмданыннан камыш каләмен алды, кара савытына берничә тамчы су тамызды да, тез башына куйган калын китап өстенә кәгазен җайлаштырып салып, Бохараи шәрифтә гыйлем истәүче олы яшьтәге улына Бари мәхдүмгә хат язарга утырды. Күптән-күп кешеләрдән чуктын-чук сәламнәр күндергәннән соң, хатны түбәндәгечә дәвам итте. Мәгълүм булсын, кырванчылар белән юлламыш мәктүбеңне алып укып, синең иншалла сәламәт хәбәреңне белеп, зиядә мәмнүн булдык. Фақат җавап язмак хусусында суңга калынды. Әле вакыт булмый торды, әле хатны биреп җибәрер кеше булмады. Сәбәбе халык арасында зур чуалышлар кузгалудыр. Узган кышны падишаһы Әгъзәм хәзрәтләре мөселманнарның җан исәбен алырга дип фәрман биргән булган. Бәгъзе яман адәмнәр шул фәрманга сылтап, безне чукындырырга җыеналар дип тәшвишле хәбәр таратмышлар. Соңра бик хәтәр чуалышлар башланды. Мөселман әхленә хилаф яман эшләр кылынды. Билаһир акылдан язган мужиклар шуңа барып җиттеләр ки, становой берлән берничә үрәтникне үлтереп, баяр утарын яндырдылар, мал-мөлкәтен таладылар. Азагы һәм әйбәт булмады. Авылымызга солдатлар килеп тулып, тәрбиядә яшәгән вакытларында аңлар халыкның бик күп мал-туарына кимчелек китерделәр, төрле яман эшләр кылып йөрделәр. Фитнәчеләр дә тиешле җәзаларын алды. Һәр каюсын чыбык белән суктырдылар. Шул җөмләдән абзаң Әкрәм карыйга да эләкте. Шул кирәк аңарга, кушмаган җиргә тыгылмасын. Ул шайтан коткысына ияреп, безнең аңгыра мужиклардан падишаһы Әгъзәм хәзрәтләренә прошение бирергә дип калага барып кайткан иде. Фитнәдә катнашкан бәгъзе адәмнәрне катыр сөрделәр, ә атаманнары Таҗине дарга астылар. Ул тәхри тиешле җәзасын алды. Яман эшләре өчен Аллаһы Тәгалә аны кыямәттә дә җәзасыз калдырмас әле, иншалла. Аңгыралыгы илә шундый бәла-казаларга дучар булган халык Аллаһы Тәгаләнең рәхим шәфкатенә сыенып, үз язмышына буйсынасы урынга тәмам акылдан шашты. Йорт җирен, мал-мөлкәтен сатып, хәлифә иленә күчеп китә башлады. Я Рабби, Аллаһы Тәгалә үзенең бәндәләрен мәрхәмәтеннән ташламасын. Бәгъдә мәгълүм булсын, күченеп китүчеләрдән мин дә кайбер нәрсәләр сатып алдым. Ни дисәң дә, дин кардәшләребез бит, ярдәмнән мәхрүм итеп булмыйдыр. Аның суңында бәһәне дә күп сорамадылар. 9 аршынлы һәйбәт бурага нибарысы 18 сум түләдем. Яна 2 ат, 4 сыгыр, 20 баш сарык илә кәҗә, 11 баш умарта алдым. Ходай әҗрен күрергә язсын. Амин. Вәлхал, безнең өчен борчулы хәлләр дә бардыр. Анаңа сөлге тастымал тукучы иң маһир кызлар күченүчләр берлән китеп бардылар. Буның безгә зур зыян китерәчәге мәгълүмдер.
Сабирҗан мәзин бу хосуста да хаталанмады. Аның чыпташы ва чабатачылары һәр кайсы авылымызда калды. Суңгы мәктүбемдә мин сиңа җәдитчеләр ва безнең изге Болгар җиребездә тарала башлаган бидгать, фисык-фуҗур, ягъни бозыклык тугрысында язмыш идем. Яна мәгълүм булсын, ошбу бидгать һәмишә җәеләдер. Тарафдарлары көннән-көн күбәя барадыр. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд галәйһиссәламнең «Сез алдынгы кавемнәр артыннан бер адымда артка калмыйча ияреп барырсыз. Һәм әгәр алар туган аналары белән зина кылалар икән, сезнең арада да шуларга иярүчеләр табылыр» дию сүзләрен зикер итик. Ошбу сүзләр шул мөртәт җәдитчеләр тугрысында әйтелмәгәнмени? Алар бөтен кылган эшләре илә динебезне хакарат итәләр. Хәтта ки кыяфәтләре илә дә кафирләргә охшарга тырышалар. Күбесе туры якалы, яссы төймәле билсез казаки киеп йөридер. Бәгъзеләре урыс чалбары, шиблит киеп, чәч үстереп йөри, тәмәке тарта, аракы эчә, шашкы-машкы уйныйдыр. Кайда ул намус дигән нәрсә? Кайда картлар сүзен тыңлау? Әлхасил, мөселман кардәшләребез туры юлдан бармыйдыр. Җәдитчеләр безнең хатын ва кызларыбызга да начар йогынты ясыйдыр. Шулар коткысына ияреп, хатын-кызларыбыз оят, күндәмлек дигән сыйфатларын югалта бара. Булар өстенә базар шивәсендә язылган бисмилласыз китаплар күпләп нәшер ителәдер. Бу фисык-фәсатның оясы Галимҗан хәзрәт мәдрәсәседер. Каһәр суксын иде шул мөртәтне, я Рабби! Орынбурның Әхмәт бай илә Гани бай, Казанның Әхмәт Ишмуратов илә Сафа Хаҗи Галикәев байларның акчалары шунда агыла. Башка җирләрдә дә шундый ысулы җәдит мәктәпләре ишәя бара. Аларның һәммәсендә шул Галимҗан хәзрәт мәдрәсәсеннән чыккан шәкертләр хәлфәлек итәдер. Бу мәктәпләрдә укучылар парта дигән ниндидер урыс эскәмияләренә утырып укыйлар. Тәре сыман итеп пычмакка куелган кара такталарга язалар. Дин сабагы ва дуга намазлар төрки телендә өйрәтеләдер. Гыйльми хисап ва җография кеби һич зарури булмаган сабаклар тәдрис ителә, ягъни укытыла. Хәтта ки бәгъзе авылларда кыз балаларга да дәрес әйтә башлаганнар имеш. Изгеләребезнең хәер дугасы бәрәкәтендә ва үзебезнең тырышлыгыбыз илә без, Аллага шөкер, милләтебез башына төшкән бәлаләрдән сакланып калдык. Әлегә җәдитчеләр коткысына да бирешмәенчә киләбез. Фәкать Сабирҗан мәзиннең астыртын мәкерләре генә бераз шөбһә тудыра. Ул синең акыллы баш, күндәм Әкрәм абзаңны мәктәптәге хәлфәлек урыныннан алып ташламагае дию куркам. Аңардан инде балаларга кадәр көлә башлады. Мәгәр ул хәлфәлектән алынса, безнең авылда ысулы җәдит мәктәбе вөҗүткә киләчәге шөбһәсездер. Сабирҗан мәзиннең Хивада ва Перовский дигән калада бай кардәшләре тора икән. Аларда акчаның исәбе-хисабы юк ди. Алар мине дә ысулы җәдиткә үгетләп караганнар иде дә, әммә тугры юлдан чыгар исәбем юклыгын күргәч, кире чигенделәр. Ә сиңа, углым, соң булганчы мәктәпне үз кулыңа алу мәслихәт булыр иде. Ата-ана йортына кайтырга бик вакыттыр инде. Кайтсаң, һәм әниеңне, һәм мине бик шатландырачаксың. Гыйлем диңгездер, күпме укысаң да төбен күрә алмассың. Акылым сау-сәламәт чагында сине варислыкка кертеп, ата-бабадан мирас булып килгән ва Аллаһы Тәгалә мәрхәмәте бәрәкәтендә хезмәтем илә ныгытылган михрабымны сиңа тапшырырга дию өмидем бардыр. Бәгъдә мәгълүм булсын, күптән түгел Нәгыймә апаң ва җизнәң Мөхәммәд кияү бездә кунак булып киттеләр. Кияү илә безнең арада синең хакта да мөсәхәбә булды. Ул безнең планнарны бик мәслихәт тапты ва син мөдәрислек урынын алырга ризалык бирсәң, яңа мәктәп бинасы салдырырга вәгъдә итте. Хәлфә мөгаллимнәрне Кышкар ва Казандагы Күл буе мәдрәсәсеннән чакыртыр идек. Ошбу мәдрәсәләр безнең чын терәкләребездер. Җизнәңнең сәүдә эшләре Аллага шөкер әйбәт бара икән. Ул безгә үзенең Австрия дигән мәмләкәттә йөреп кайтуын сөйләде. Анда безнең өчен кирәкле нәрсәләрне бик арзанга алып була ди. Яһүд сәүдәгәрләре шундый нәрсәләрне җыеп, үзләренә зур файда белән безгә саталар икән. Ә безнең товарлар бигрәк тә кызыл башлы сөлгеләр, анда бик кыйммәт йөри ди. Анаң шул тугрыда ишеткәч, кияүнең киләсе баруында аңа бер 300 дүҗинә сөлге биреп җибәрмәкче булды. Алла кушып эше уңсын инде. Аны соңында анаң илә кияү тагын бер уртак эш башламакчы булып йөриләр. Әлеге Австриядә арыш анасы дигән нәрсәне сату итү бик табышлы икән. Шуны безнең мужиклардан җидертмакчылар. Җизнәң хәзер немец телен үгрәнә,
тел белү чит мәмләкәттә бик кирәк була ди. Бу тарафта игеннәр бик яхшы булыр шикелле. Күченеп китүчеләрдән шактый чәчүлек җирләр сатып алган идек. Ходай Тәгалә гышыр да насыйп итсә, 100 йөк чамасы җыелыр. Сугылганыннан тыш янә 6 эскерт ашлык калыр төсле. Аның соңында 9 эскерт үткән елгысы бар. Тик менә каһәр суккыры сычканнар гына бимазалыйдыр. Ярар, хәере белән булсын инде, калганы җитәр. Аллаһы Тәгаләдән шуны сорыйк. Ахыр чиктә бертегенә кадәр ашап бетерсәләр дә, һич ни әйтеп булмыйдыр. Ачлык елны ни генә ашамадылар. Эт, мәчеләр дә сычканнар, хәтта аларның тизәкләренә тикле ашалды. Шәмси мулла хатны пөхтәләп кенә төреп, конвертка салды да, тышкы ягына Бохараи шәрифтә Казый Гылән мәдрәсәсендә хәтме көтеп ятучы газиз углыбыз Габделбарый ибне Шәмсетдин мәхдүмгә тапшырырга дигән сүзләрне язды. Аннары хатны форсат чыгу белән җибәрмәкче булып, вакытлыча калын бер китап эченә салып куйды. «Я ничексең, анасы? Баш иянәгең бетмәдеме әле?» «Бетмәде шул, һаман авырта. Әллә булмаса үлчәп карыйсыңмы, атасы? Файдасы тимәсме дим?» Шәмси мулла эшкерү, тәлинкә чинаякларга язылган догаларны чайкап эчерү кебек төрле имтым, әфсеннәр белән еш кына кара халыкны алдаштыргаласа да, үзе аларның шифасын һич тә тапмый. Һәм дус-иш арасында үзара сүз чыкканда, андый юк-барга ышанучыларга карата хәтта мыскыллы сүзләр дә ычкындыргалы иде. Әммә хәзер остабикәсен үпкәләтмәс өчен ул аның үтенечен кире кагарга базмады. Бер саплам җеп алды да, аны хатынының маңгае турысыннан башына урады. Аннары колаклары турысыннан җепкә билгеләр ясап, 2 өлешкә бүленгән шул җепнең һәр 2 яртысын бер-берсе белән үлчәп чагыштырып карады. Әммә абыстай калкурак маңгайлы кеше иде. Шуңа күрә җепнең маңгай ягы өлеше озынрак булып чыкты. «Менә күрәсеңме? Башыңның маңгай ягы шешкән булырга тиеш», – диде Шәмси мулла, җепне хатынына сузып. Остабикәнең тәмам коты алынды. «Атасы, зинһар өшкерә күр мине», – дип ялварып сорады ул кызганыч тавыш белән. Хәзрәт остабикәсе башына сөлге урап, аның очларын каты кысып бәйләде дә, бер кулы белән хатынының авыру башын селеккәләп, икенчесе белән әкрен генә аның маңгай турысына суккалап, эшкерү сүзләре пышылдарга тотынды. Аннары сөлгене чишеп алды да, сораулы күзләрен хатынына төбәде. Әсма остабикә, авыртуы бетү-бетмәвен белергә теләгәндәй, бераз вакыт маңгаен сыйпаштырып һәм башын чайкаштыргалап торды. Аннары кыюсыз гына: «Хәзер бераз җиңеләйгән кебек», – дип куйды. «Әле мин, син монда ятып торган арада, Габделбарый углыбызга хат язып ташладым», – диде Шәмси мулла. «Менә монысы әйбәт булган», – дип җанланып китте хатыны. «Тизрәк кайт дип яздыңмы соң, әллә оныттыңмы?» «Ул анда хафаланып беткәндер инде, мескенем. Мәптек турында да яздыңмы?» «Һәммәсен яздым. Берсен дә онытмадым, борчылма, зинһар. Ә хатны кемгә биреп җибәрәбез икән?» «Мортаза Бахтияров Бохарага җыена», – дигән иде кияү. «Аңарга кушарбыз инде». «Безнең авыл кешеләрен әйтәм әле. Кайдадыр җәһәннәм тишегендәге хәлифә җиренә барып йөргәнче, шул Бохарага гына китсәләр соң дим. Хатны да шулар артыннан гына җибәргән булыр идек». Сүз күченеп китүчеләргә кагылса, остабикә гел шулай зәһәрен чәчәргә тотына иде. «Шулар аркасында бөтен эшем, тормышым чуалды», – дип дәвам итте ул. «Уракка төшкәнче 1.25-30 дистә сөлге, тастымал тукытып алмаммы дигән идем. Инде хәзер нишлим? Һәммәсе китеп олакты. Шундый чиста, четерекле эшне Сабирҗан мәзин чабатачыларыннан ничек эшләтмәк кирәк? Сөлге тастымал урынына савыт-саба сөртә торган чүпрәк тугып бирерләр, шул булыр. Аннан аны сатуга ничек чыгарасың ди?» Шәмси мулла остабикәне ничек тә тынычландырырга тырыша иде. «Эше булгач, эшләүчесе табылыр әле, борчылма, анасы», – диде ул. «Дөньяда бүтән кәсеп тә бетмәгән ич. Аллаһы Тәгаләдән син әнә шул турыда сора. Кияүбез сөлгеләреңнең булган кадәресен Австриядә сатып кайтса, аздан да зур табыш алырбыз, иншалла. Тик көнче Сабирҗан гына сизенә күрмәсен. Мин әйтәм, әллә безгә дә чыпта кәсебенә керешергә микән? Чыптачылар бер кая да китмәделәр, һәммәсе дә авылда калды. Ә Австрияда чыпта кап ише нәрсәләрне кыйммәт бәһадән сатып була диләр. Син ничек уйлыйсың, анасы?» Сабирҗан мәзиннең кәефе шәп, күңеле шат.
Остабикә белән үзе арасында барган киеренке һәм озакка сузылган сүз көрәшеннән ул ниһаять җиңүче булып чыкты. Кул эшенә оста авыл кызларының көтмәгәндә күченеп китүләре Остабикәне табышлы кәсептән мәхрүм итсә, Сабирҗанның чыптачылары әүвәлгечә эшли бирәләр һәм хуҗаларын баета баралар иде. Өстәвенә мәзин күченеп китүчеләрдән шактый зур суммалык мал-мөлкәт тә сатып алган иде. Хәзер әнә ялланган кешеләр шул сатып алынган әйберләрне рәткә салу белән мәшгуль. Йортларны, мунча, келәтләрне сүтеп урнаштырып йөриләр. Бүрәнәләрнең утынга дигәннәрен аерып алып, тазаларын ындырга илтәләр. Һәрберсенә номер сугып, әрдәләнеп өяләр дә өстен салам белән каплап куялар. Ләкин шулай да нәфес дигән нәрсә туймыйдыр күрәсең. Мәзиннең башына яңа бер уй төште. Аны комсызлык корты кимерә башлады. Күченеп китүчеләрнең йортларын, каралты-кураларын, сүткәч бушаган ташландык җир бүлентекләрен ничек кенә булса да үз кулына төшерү теләге белән янды ул. Һәм шушы теләген эшкә ашыру өчен сылтау эзләргә кереште. Нәкъ шул вакытларда Сабирҗан мәзингә Казалыда яшәүче абыйсы Мостафадан хат килеп төште. Мостафа Урта Азиядәге сәүдә базарларын, аның икътисадын тыныч юл белән яулап алуда һәм буйсындыруда патша хөкүмәтенә чиксез зур булышлыклар күрсәткән һәм үз заманында үзбәк, казак халыкларының ярлы катлавын беренче буларак капитал җәбер золымы белән таныштырган комсыз, рәхимсез татар сәүдәгәрләренең иң атаклыларыннан санала иде. Сез ки гыйззәтле вә хөрмәтле булып торгучы энебез Милла Сабирҗан хәзрәтләренә калбән сәламнәребезне вә хәер-фатихаларыбызны ирештергәнем соңында, үзегезнең дә без фәкыйрьләрне хәер-дугадан калдырмавыгызны өмет итәбез. Янә барча өй җәмәгатьләрегезгә бездән аерым-аерым сәламнәр күндердем. Янә күрше кыланга, мәчет картларына, хәзрәткә һәммәсенә күп сәлам диярсез вә аларның хәер-дугада булуларын үтенерсез. Мәгълүм булсын, безгә юллаган мүбәрәк мәктүбегез сәламәт тапшырылды. Укып сезнең әлхәмдүлиллаһ сау вә сәламәт хәбәрегезне белеп бик шатландык. Хода үзе безнең барчабызга күркәм сабырлык биреп, озын гомерләр биреп, тиз көннәрдә исәнлек вә шатлык илә очрашырга насыйп итсен. Амин. Авылда күбесенең күченеп китмеш хәбәрен ишетеп, бик хафага калдым. Бу дөньяда ук җәннәт эзләргә ният кылдылар микәнни җүләрләр. Кара сакалың кая барсаң да артыңнан калмас дип юкка гына әйтмиләрдер. Шул ярлы ябыгы артыннан бәгъзе мөхтәбәр әдәмнәрнең иярүе бигрәк тә кызганыштыр. Соңы яхшы булып бетсен инде, дугада булыйк. Инде синең эшләргә килсәк, шаккатам мин сиңа, валлаһи. Тупланмыш меңнәреңне файдалы эшкә кушмыйча, янчыкта ничек саклап яткырасыңдыр, шуны һич тә аңлый алмыйм. Заманалар үзгәрде бит инде хәзер. Акча хәзер ирек, киң мәйдан таләп итә. Белеп эш кылсаң, елга 1 тиеннән 10 тиен табыш ясарга була. Миңа синең һәммә эшләрең мәгълүм бит. Күкәй, чыпта, чабата ише нәрсәләр илә сәүдә кылу начар кәсеп булмаса да, әмма моның илә генә канәгатьләнү һич килешерлек эш түгелдер. Сиңа башка зурак эшләрдә дә көчне сынап карарга вакыт. Хусусән ындырың артына, инеш буена нигә бер пар тегермәне кырып куймаска ди. 12 ат җигәрле двигательнең 3 ташны әйләндерергә көче җитә диләр. 3нең берсен ярма яргыч таш белән алыштырырга мөмкин. Пар тегермәне сине авылда патша дәрәҗәсенә менгерәчәк, белеп тор. Аңарга бит буа фәлән дә кирәкми, яшен яңгырлар да куркыныч түгел. Көненә берничә 100 пот икмәкне һичбер мәшәкатьсез тарттырасың да торасың. Табышлы кәсеп бит, ә? Янә тире сәүдәсенә керешү дә мәслихәт эш. Тире эшкәртү заводы салдырсаң, халыктан чи тире җыеп, шуны заводыңда иләтәсең дә базарга чыгарып сата бирәсең. Шул хакта ныклап уйлады син. Файдадан башка зыяны һич булмастыр. Кирпеч заводы салдыруда бигрәк тә сезнең шартлар өчен шулай ук мәслихәт эштер. Хәзер халык ничек эш кыла дисең? Тирлек абзарына фәләнгә мич чыгарасы булса, арчага кирпеч алырга чабадыр. Нигә сиңа ниндидер урысларны симертеп ятарга? Мәүлә кылыда кызыл балчык аз түгелдер ләбаса. Әллә ягар өчен утыны юкмы? Кесәгә үзе керәм дип торган, шундый табышлы эштән баш тарту гынах булыр, Сабирҗан энем. Әлегә хәвефле хәбәрләр юк. Эре заводлар салыныр да, конкурент чыгар дип курыкма. Андый заманалар кайчан килә әле, аңгарчы һәрбер уңайлы форсаттан файдаланып, табыш ясап калырга кирәк.
Безнең бу тарафта хәлләр яхшы, тормыш гөрли. Теге мин язган Сәлимҗанов дигән әдәм илә бергәләп көзен Хыйвада мамык чистарту заводы салырга ниятлибез. Алла насыйп кылса, Перовскийдамы, яисә Казалыдамы консерва заводы ачарга да уебыз бар. Эш фәкать акчада гына тора. Рәсми закон буенча хөкүмәт безгә, монда туып үсмәгән мөселманнарга, фабрик, йорт вә җир-су ише нәрсәләр биләүне тыя. Әммә урында яшәүче мөселманнар исеме илә язылсаң, рөхсәт ителәдер. Тиешле кешесенә тиешле акчаны биреп, шул эшне тиз көндә эшләргә исәп. Аннан соң моның балалар өчен дә файдасы бар. Алар солдат хезмәтеннән котылачак. Тагын шул мәгълүм булсын. Узакламый Оренбур илә Ташкент арасында яңа чуен юлы салыначак икән. Әйтәләр, ул чуен юл Казалы илә Перовский янына узачак имеш. Бу хәбәр дөрес булса, безнең сәүдә хусусында да киләчәктә киң мәйдан ачылачак. Чөнки ул чакта инде без үз товарларыбызны Мәкәрҗәгә яисә Мәскәүгә кәрван юлы белән түгел, чуен юлы белән генә җибәрербез. Тизрәк тә, җиңелрәк тә, шулай бит? Углым Габделкәримне Ташкентка илттем. Максуды шунда урысча өйрәнеп, соңыннан гимназиягә керүдер. Икенче углым Әхмәт Фәләхне көзен Казанга Галимҗан хәзрәт мәдрәсәсенә җибәрергә уйлап торабыз. Өченче углым Габделгазиз һәмишә Фәс, Истанбул илә саташа. Үз балаларыма дошман түгел мин. Теле икән әйдә, бара бирсен Истанбулына. Гомумән, яшьләребез тугрысында уйларга инде бик вакыттыр. Мин балаларымны Барый Мәхдүм кеби Бохар мәчесе итәргә җыенмыйм. Бохара мәдрәсәләреннән тормыш өчен муафик кеше тәрбияләнеп чыкканы юк әле. Безнең муллалар шуны һәмишә аңлый алмыйлар. Син дә үз балаларың тугрысында әледән үк кайгырта башла, юкса соң булыр. Теләсәң, Салихҗаныңны миңа җибәр. Минем янда һөнәргә өйрәнеп, соңыннан әйбәт сәүдәгәр булып китәр, Алла боерса. Таһирҗаныңны Арчага илтеп, урыс школына бир, үкенмәссең. Зәкәткә почта илә 300 сум акча юлладым. Шулардан 50-се мәчеткә, 25-е зират ихатасын буятырга, 5 сумы мәктәп ихтыяҗлары өчен. Кенәрдәге ысулы җәдид мәдрәсәсенә 50, яна 50-се күперне төзәтү өчен. 15 сумы шишмәне чистарттырып, бурасын сипләтергә вә улагын алыштырырга. Тагын авылыбызның югары очындагы коега яңа бау илә чиләк кую кирәктер. Бу эшкә 15 сум җитәр, шәт. Хәзрәткә 10 сум, Әкрәм карыйга да 1-3 сум өлеш чыгарырсың. Ни әйтсәң дә балаларыбызга сабак укыта. Бала чагымда мине батып үледән коткарып калган Әхмәди бабайга да 1 сум бирерсең. Минем исәнлеккә дуга кылсын. Хаста ятучы карчыкларга 10 кешегә 50 тиеннән, җамгысы 5 тәңкә. Артып калган акчаны үз белдегеңчә тотарсың. Инде Мәүлә Кылыдагы мәктәп хусусында шуны әйтим. Син әле һәмишә аны үз карамагыңа алуның нихәтле әһәмиятле икәнен аңламыйсың икән. Мәхәллә эшләренә йогынты ясау җәһәтеннән мәктәп синең өчен иң кулай урын булачак бит. Мәктәп эшләрен үз кулыңа алсаң, сиңа бернинди мулла фәлән куркыныч түгел. Фәкать анда тәрбия укыту эшләренә ислах кылу кирәк. Әкрәм карый ише мөгаллимнәрнең мәктәпкә һич кирәге юктыр. Син бу мәсьәләдә эшне ашыктыра күр. Чөнки әлеге Бохар җимеше Барый Мәхдүм кайтып төшсә, Ходай күрсәтмәсен, бөтенесеннән колак кагачаксың. Син менә нәрсә эшлә. Һич кемнән рөхсәт фәлән сорап тормастан, мәктәп бинасын сүттер дә, аның урынына 3-4 бүлмәле яңа бина салдырт. Акчаны кызганма, 1000 сумга төшәме, 2000гәме, кирәк кадәрсе табылыр. Бер өлешен үзем бирәмен, ә калган өлешен Пишпәктә, Верныйда, Петропавлда һәм дә башка шәһәрләрдә күпләп торучы авылдашларымнан игъана итеп җыйнап алырмын. Бу хакта очрашкач, иркенләп бер мәслихәтләшербез әле. Чөнки Мәкәрҗә ярминкәсеннән кайтышлый насыйп булса, туганнар кардәшләр илә күрешеп, изге әрвахларга дуга кылып чыгу өчен туган җирләргә кагылып үтәргә Ходадан өметем бардыр. Без фәкыйрегезгә даимән хәер дугада булуыгызны үтенеп, сезләргә дә Аллаһы Тәгалә каршында шуны теләп калучы абзагыз Мостафа дип белерсез. Бу хатны укыганнан соң
Сабирҗан мәзиннең күченүчеләр ташлап киткән буш җирләрне файдалану турындагы яшерен нияте тагын да ныгый төште. Күңел төбендә пыскып яткан томанлы хыял хәзер кичекмәстән тормышка ашырылырга тиешле бер максатка әверелде. Мәзинне бигрәк тә инеш буендагы берничә җир бүлемтеге кызыктыра иде. Шуңа күрә ул, аларны үзенә бирүләрен сорап, киләсе җомгада ук картлар алдында сүз кузгатырга булды. Әгәр эш барып чыкса, мәзин ул җирләрнең берсенә кирпеч заводы, ә икенчесенә тегермән салмакчы иде. Кыскасы, мәзин һәммәсен алдан ук исәпләп чамалап куйды. Хәтта ындырда өелеп яткан бүрәнәләргә дә файдалы урын табылды. Алар булачак яңа мәктәп бинасын салу өчен тотылырга тиеш иде. Мөхаҗирләр. Унөченче бүлек. Хаҗга баручыларга һәм чит илгә күчеп китүчеләргә ярдәм күрсәтүче Одесса конторасы гөрләп эшләп ята иде. Контораның башында Ибраһим Әдегәев дигән гаять хәйләкәр һәм мәкерле бер әдәм тора иде. Заманында кайсыдыр шәһәрдә кафе-шантан тоткан бер Касыйм татарының улы булган бу кеше үзенең сәүдәгәрлек кәсебен тимер юл станциясында буфетчы хезмәтеннән башлаган. Әмма әлеге станциягә янәшә генә тагын бер өстәмә тимер юл салыну сәбәпле Ибраһимның сәүдә эше тиздән сүрелгән һәм аңа бу эшеннән китәргә туры килгән. Шуннан соң ул вагон-ресторанга буфетчы булып яллана. Ләкин бу эштә аңа табыш бирми. Ул бөтенесен ташлап Себергә бәхет эзләргә чыгып китә. Кечкенә генә бер шәһәрдә тукталып, әтисе үрнәгендә кафе-шантан ача. Монда да уңышсызлыкка очрагач, бер урыныннан икенче урынга күчә-күчә, күп төрле эшләрдә көчен сынап карый. Ахырда Одессага килеп чыгып, моңарча һич кем шөгыльләнмәгән һәм күпләр өчен бөтенләй яңа булган кәсепкә – хаҗга баручыларга хезмәт күрсәтү эшенә керешә. Хәзер аңа язмыштан зарланырлык сәбәп юк. Россиянең төрле почмакларыннан Одессага агылучы хаҗчылар һәммәсе дә диярлек Ибраһим Әдегәев конторасы аша уза һәм зур табыш китерә иде. Хаҗга баручыларны Одессада каршы алалар, торакка урнаштыралар, аннары паспорт һәм билет юллап пароходка утыртып җибәрәләр иде. Азмы-күпме мөселман халкы яшәгән зур шәһәрләрнең һәрберсендә Ибраһим Әдегәев үзенең агентларын тота иде. Бу агентлар игелек эшләгән булып, хаҗга җыенучыларга үзләренең ярдәмнәрен тәкъдим итәләр. Чит ил паспортын алу Одессада җиңелрәк дип, аларны Одесса аша китәргә өндиләр иде. Бер катлы кешеләрне шул рәвешчә ышандыргач, агентлар Одессадагы хуҗага бер үк эчтәлектәге телеграммалар сугалар. Фәлән баш куй озаттым. Миңа тиешле өлешне вакытында җибәрегез. Монда телеграмманы алгач, Ибраһим инде нәрсә эшләргә икәнен яхшы белә. Одессадагы агентлар поездны каршы алып, хаҗга баручыларның һәммәсен Әдегәевнең мәкерле тузагына китереп кертәләр. Ә ул аларны чыннан да сарык кырыккандай кыркырга, савым сыердай саварга тотына. Чит ил паспортын 5-6 сум түләп бернинди мәшәкатьсез һәркемгә алырга мөмкин. Ә Ибраһим Әдегәев булышлыгы белән алганда исә паспортның бәһасе 25 сумнарга күтәрелә иде. Хаҗга баручы акчалы да булса, аның кесәсен бушату өчен инде барлык хәйлә эшкә җигелә. Шыксыз гына бүлмәдә яки өйдә кунып чыкканы өчен Әдегәев бу кешедән 3 бәя түләтеп,
моңа тагын ниндидер өстәмә мәшәкатьләр хакында куша. Хәтта пароход билетында аңа ничектер икеләтә артыграк бәядән сату җаен таба иде. Җыелган акчаның мул бер өлешен Ибраһим үзенең контора хезмәткәрләренә бирә. Күпмедер процентын чит шәһәрләрдәге агентларына җибәрә, ә шулардан калганын шыпырт кына үз кесәсенә салып куя. Хезмәт хакын түләү мәсьәләләрендә Ибраһимовның юмартлыгын, пөхтәлеген яхшы белгән агентлар үз нәүбәтләрендә контораның байлыгын арттыру юлында көчләрен кызганмый эшләргә тырышалар. Ә хаҗга баручылар ни хөкүмәт тәртипләрен, ни урыс телен белмәүче кешеләр буларак, һәммәсе котылгысыз рәвештә Ибраһим Әдегәев куйган җәтмәгә эләгә торалар. Шулай итеп, элеккеге ресторанчы, ә хәзерге ялган хаҗи, алтынны мәгъдән тапкандай, бер катлы мусафирларны чын-чынлап таларга керешкән иде. Татар авылларын дер селкеткән фетнә-чуалышлардан соң, күп кенә крестьяннарның Төркиягә күчеп китәргә теләк белдерүе Ибраһим белән аның ярдәмчеләре өчен көтмәгәндә күктән килеп төшкән бер бәхет булды. Бу хәбәрне ишеткәч, алар моңарча һич күрелмәгән ашкынулы бер дәрт белән шунда ук әлеге форсаттан файдаланып калырга ашыктылар. Күчеп китүчеләрнең инде беренче партиясе үк Одессага килеп җиткәч, Ибраһим агентлары корган тузакка килеп эләкте. Ничек паспорт табу, ничек пароходка утыру кебек сәяхәтчеләрне борчыган сорауларга җавап бирү агентлар өчен читен булмады. Буларның һәммәсе турында сезгә хаҗи үзе әйтеп бирер, диделәр алар ялагайланып. Агентларның хаҗи дигәннәре Әдегәев иде. Мәккәгә хаҗ кылырга бер кайчан да барганы булмаса да, Әдегәев клиентлар алдында эрерәк күренер өчен бу исемне үзенә үзе кушкан иде. Юл газаплары һәм чит-ят җирләрдәге сәер мохит тәэсиреннән тәмам зиһеннәре чуалган крестьяннар аны-моны абайлап өлгергәнче аларны тиз генә мусафирханәгә, торак йорты итеп үзгәртелгән ат абзарына илтеп урнаштырдылар. Өстенә киң җиңле кара җөббә, аякларына ялтырап торган штиблет һәм башына ак кәләпүш кигән Әдегәев шундук үзенең сарыкларын күрергә китте. Ул мусафирханәгә килеп кергәч тә, агентларның берсе кисәтүле тавыш белән «Хаҗи ага килә!» дип белдерде. Аз гына юаная башлаган гәүдәле, сары күзле һәм як-якка тырпаеп торган кара мыеклы бу мәхәббәт кешене күрүгә үк күчеп китүчеләр арасында каушауга охшаган ниндидер ыгы-зыгы булып алды. Аннары алар тынычлана төшеп, үзләренә ярдәм кулы сузып килгән бу кешегә баш иеп сәлам бирделәр. Ибраһим Әдегәев аларның сәламнәренә шундый ук ихтирамлы нәзакәт белән җавап кайтарды да, юл хәлләрен сорашырга кереште. Исән-сау гына килеп җиттегезме, кардәшләр? Кая юл тотасыз, Истанбулгамы, әллә Мәккә-Мәдинәгәме? Истанбулга иде, хаҗи абзый. Бөтенләйгә күчеп китәргә уйладыгыз алайса? Әйе, хаҗи абзый, хәлифә җиренә күчеп китәргә исәп. Бик әйбәт, ниятегез яхшы, дип куйды хаҗи. Һәм күченеп китүчеләрнең идәндә өелеп яткан төенчекләренә күз төшереп алды. Анда юрган, түшәк, мендәр ише нәрсәләрдән тыш, зур корсаклы җиз самаварлар, калай белән тышланган эреле-ваклы сандыклар, җуелмас сары төсе сеңгән бала бишекләре дә күренә иде. Ниятегез яхшы, дип сүзләрен тагын кабатлады Әдегәев. Тик бу турыда әлегә беркемгә дә сөйләп йөрмәгез. Түрәләр белсә, комачау килеп чыгуы бар. Чит илгә китүе шулай бик кыенмыни соң, хаҗи абзый? Кыенрак шул. Шулай да мин сезгә булышырмын, артык хафаланмагыз. Иң читене паспорт алу. Паспортларыгыз бармы соң сезнең? Юк, хаҗи абзый, алырга өлгермәдек. Казанда чакта Әхмәди абзый безгә бу эшне монда син җайларга тиеш дип әйткән иде. Шулай дип әйттеме? Ярар, алайса, тырышып карармын. Сез монда ничә кеше килдегез? Бала-чагалар белән исәпләгәндә 200-дән бераз арта бугай. Җан башына 10 сумнан алганда күпме акча җыеласын һәм шул акчаның чыгымнарны чигергәч күпмесе үзенә каласын Ибраһим Әдегәев күңеленнән җәһәт кенә санап чыгарды. Ата-анасы белән баручы балаларга паспорт кирәкмидер бит, хаҗи абзый? Юк, паспорт балаларга да кирәк булыр, кардәшләрем, диде Әдегәев. Ул чакны безнең күбебез Истанбулга бөтенләй барып җитә алмаячак, диде теге кеше пошынып. Акчабыз җитмәячәк. Бар булганы паспортка кереп бетәчәк. Ә син кайгырма, туган, дип җавап бирде аңа Әдегәев. Барысы да Аллаһы Тәгалә иркендә.
Ул сезне хәлифә җирендә дә ярдәменнән калдырмас. Анда җирләр бик һәйбәт, уңдырышлы диләр, аякка тиз басарсыз, мул тормышка ирешерсез иншалла. Ә инде акча жәл икән, сине туган, анда барырга беркем дә көчләми. Әйдә, монда кал. Әдегәев үзенең соңгы сүзләренең мусафирларга тиешле тәэсир итмәвен күреп, күңеленнән килешергә туры килер ахры дип ачынып куйды. Һәм икейөзлеләнеп сүзен дәвам итте. Түрәләр белән сөйләшеп карармын, алайса, бәлкем, балаларны ата-ана паспортына яздырып булыр. Ә менә хатыннарыгызга айрым паспорт юнәлтмичә булмастыр. Күченеп китүчеләр үзләренең юкә агачыдай кайызлануларын да сизмичә, ичмасам бала-чагаларыбыз гына булса да бушлай бара икән дип, җиңел сулап куйдылар. Шуннан соң сүз паспорт бәяләренә күчте. Күптән түгел генә мин хаҗга баручы Кытай мөселманнарына ярдәмләшеп йөргән идем, диде Ибраһим. Аларга һәрбер паспортны 50 тәңкә түләп алырга туры килде. Сезгә ул кадәргә үк төшмәс төшүен. Һәр хәлдә 30 тәңкәдән артмас дип уйлыйм. 30 тәңкә мусафир крестьяннар өчен бик зур акча иде. Һәрбер паспортка 30 тәңкә түләсәләр, бүтән чыгымнар өчен аларның бер тиен акчалары калмаячак иде. Шуңа күрә крестьяннар Әдегәевтән бәяне киметүне үтенә башладылар. Хәер, Ибраһим үзе дә инде кемнәр белән эш иткәнлеген аңлый башлаган иде. Булар хаҗга баручы бай мөселманнар түгел, ә фәкыйрь крестьяннар. Алардан артык күпне каерып булмаслыгы көн кебек ачык. Шул сәбәпле Әдегәев бәяне бер кадәр киметә төшәргә булды. Ниһаять, шактый озакка сузылган бәхәс, сатулашулардан соң алар һәр паспорт өчен 18 сум исәбеннән акча җыярга ризалаштылар. Крестьяннар бер читкә китеп, кайсысы куеныннан, кайсысы оек балтырыннан, итек кунышыннан, яисә билбавы астыннан чүпрәккә төрелгән кечкенә генә янчыкларын тартып чыгардылар да, тиешле сумманы санап алып, Ибраһим кулына тапшыра башладылар. Бу акчаларның сиңа файдасын күрергә ясын, Хаҗи абзый, дип теләк теләделәр алар. Әдегәев җыелган акчаны кабат санап чыкты да, җөббәсе астыннан киелгән сүртүгенең эчке кесәсенә салып куйды. Эшне болай уңышлы башлануына ул бик канәгать иде. 1-2 көн чамасы миңа канцелярияда паспорт алу мәшәкатьләре белән йөрергә туры килер, дигән булды ул, китәргә җыенып. Ә сез әлегә ял итегез, шәһәр белән танышыгыз. Безнең Одессада күңелле нәрсәләр аз түгел. Мужик халкы саран була шул, дип уйлап куйды Әдегәев, мусафирханәдән чыгып барышлый. Файдасы җан башына 10 сумнан артмас ахры. Ярар булганы белән. Гел чама-чамага туры килми бит ул. Дуңгыздан бер кыл дигәндәй, монысына да канәгать. Аллаһы Тәгаләнең әмере шулай булгандыр. Икенче көнне мөхаҗирләр шәһәр карап кирегә булдылар. Һәммәсе дә иртүк торып, юынырга, чистанынырга, сандык төенчекләрдән иң затлы киемнәрен чыгарып, киенергә ясанырга тотынды. Бары мусафирханәдә әйбер сакларга калучы яшь балалы аналар гына бу ыгы-зыгыга катнашмады. Бүтәннәр белән бергә Саҗидә дә урамга чыгарга җыена иде. Ул битенә иннек кершән сөртеп, чәчләрен майлады һәм чулпылы үргечләр белән 2 толымга аерып үрде дә, көмеш тәңкәләр белән бизәлгән калфагын баш түбәсенә кадап куйды. Күпереп торган купшы җиңле, бала итәкле яңа күлмәге өстеннән ука белән каюлы кыска кара камзулын һәм чигүле алъяпкычын киде, муенына сәйлән, кабырчык, куш чикләвек, көмеш акча һәм артыш тимәләреннән тезеп ясалган муенсасын асты. Ә башына калфагы өстеннән кымач яулыгын бөркәнде. Шул рәвешчә бизәнеп ясанганнан соң ул сафасына ияреп шәһәр карарга чыгып китте. Күп милләтле Одесса үзенең урамнарында шундый сәер кешеләр төркеме пәйда булуына һич тә гаҗәпләнмәде. Киң якылы зәңгәр күлмәкләре өстеннән җиңсез казакилар, башларына зур кара бүрекләр кигән чабаталы ирләр һәм Казан тирәсендәге авылларда да гадәттә бәйрәм вакытларында гына очратырга мөмкин булган чуар киемле, битләренә иннек кершән яккан хатын-кызлар бу шәһәрдә никадәр генә чит-ят булып күренмәсеннәр, аларга һич кем игътибар итмәде диярлек. Фәкать шау-шулы бала-чагалар өере генә мәзәк күргәндәй алар артыннан урам буйлап ияреп йөри иде. Бу хәл Сафаны бер кадәр борчый башлады.
Казанның печән базарында йөргәндә, шундый малай-шалайлардан ишеткән үртәү сүзләрен ул әле дә булса онытмаган иде. Әммә монда, бәхеткә каршы, ул бу булмады. Гүзәл Одесса татар хатын-кызларын бөтенләй таң калдырды. Гомер буе авылда яшәгәнлектән, алар әле монда килгәнче үк Казан шәһәрен күреп исләре киткән иде. Ләкин хәзер зур һәм купшы Одессаны күргәч, Казанның урам йортлары һәм кибетләре алар өчен бөтенләй кечкенә һәм ямьсез булып калды. Ә мондагы асфальт урамнар әйтерсең лә куна тактасы иде. Өстендә рәхәтләнеп токмаш камыр җәяргә мөмкин. Киң тротуарның чисталыгы, пөхтәлеге исә сине хәтта ничектер өркетә дә кебек. Кыскасы, биек-биек йортлар, хуш исле чәчәк түтәлләре уртасыннан сузылган бульварлар, көзгедә ялтырап торган киң витриналы кибетләр, булар һәммәсе дә хатын-кыз җәмәгатен тәмам истән яздырды. Аеруча искитмәле берәр әйбер очратканда, алар аңа бик озаклап карап торалар. Ул әйбернең мәгънәсен, асылын аңламасалар да, аны ниндидер бүтән таныш нәрсәгә охшатып, үзләренчә гомән йөртәләр, нәтиҗә чыгаралар иде. Алар өчен мондагы бар нәрсә дә мавыктыргыч, гадәттән тыш кызыклы тоела иде. Сафа белән Саҗидә кулга-кул тотынышып урам буйлап киттеләр. Ара-тирә алар туктыйлар да, башларын югары чөеп, биек биналар алдында сокланып карап торалар, яисә түбән каттагы тәрәзәләр аша күренгән зиннәтле өй җиһазларын кызыксынып күзәтәләр иде. Бу йортларда яшәүчеләр һәммәсе дә бәхетледер төсле тоела иде аларга. Шушы хозур күренешләр тәэсирендә алар хәлифә җирендә үзләре яшәячәк шушындый ук йортлар, зиннәтле бүлмәләр турында хыялланалар иде. «Карале, нинди зур йорт!» – дип куйды Саҗидә. «Моны салдыру өчен киткән акчаны бер өемгә җыйсаң, мөгаен безнең авылдагы өебезгә дә сыймас иде, әйеме, Сафа?» «Әйе, моңа галәмәт күп акча киткән булырга тиеш. Ә менә Аршауда, ягъни Варшавада йөргән чагымда, минем моннан да зурак йортларны күргәнем бар. Түбәсенә карыйм дип башны күтәргән идем, картузым төште дә китте. Валлаһи менә, ничек сала торганнардыр шундый йортларны, һич акылым җитми. Зур акчаны тоттырсаң, урыс кешесе сиңа теләгән нәрсәңне салып бирер. Ә син ничек уйлыйсың, хәлифә җирендә дә шундый матур йортлар бар микән?» «Нишләп булмасын, андагы мәчетләр бу йорттан матуррактыр, бизәклерәктер дәле». Зур бер кибет яныннан узганда, Саҗидә кинәт туктады да, тәрәзә арасына куелган ир кеше манекенына төртеп күрсәтеп, авызын йырды. «Кара инде моны, мәйтмени?» – мыекларын тырпайтып, күзләрен акайтканда, баскан җирендә катып калган. «Кеше түгел ич ул, курчак», – диде Сафа аңлатып. «Әстәгъфирулла, тәүбә. Мин аны өянәгә килгән берәр кешеме дип торам тагын. Нәкъ тере кебек бит, керфекләре генә йомылмый». Шул вакыт Саҗидәнең күзләре тәрәзә арасына куелган икенче бер нәрсәгә, бәйләгән кофтага төште. «Ә монысы ни була? Әнә теге чуар киемне әйтәм. Марҗа сарафанымы әллә?» – диде ул һәм шул нәрсәгә бармагы белән төртеп күрсәтмәкче булып кулын сузды. Ләкин бармак кибет тәрәзәсенең үтә күренмәле саф пыяласына килеп төртелгәч, оялып, Сафаның җавап кайтаруын да көтмәстән, тиз генә икенче тәрәзә янына китеп барды. Сафа да ягымлы гына көлемсерәп аңа иярде. Аннан соң алар яр буе урамына барып чыгып, Одессаның иң зур мактанычы саналган мәшһүр корылманы, яр башыннан диңгезгә алып төшә торган гаять озын баскычны күрделәр. Бу баскычның мәһәбәтлеге, түбәнгә таба тезелеп киткән киң таш басмаларының күплеге Сафа белән Саҗидәне тәмам хайран калдырды. Алар аңа бик озак сокланып карап тордылар. «Үз күзем белән күрмәсәм, шундый галәмәт зур баскыч бар диюче кешегә һич кайчан ышанмаган булыр идем», – диде Сафа. «Безнең мәчет болдырын 3 атладыңмы, менеп тә җитәсең. Ә монда басмаларның исәбе-хисабына чыгарлык түгел. Саный башласаң, синең белән минем аяк-кул бармаклары да җитмәс мөгаен. Бу баскычтан күккә менәргә дә була торгандыр», – диде Саҗидә уйчанланып. «Беләсеңме, ул ничектер озын кер бәләген хәтерләтә. Яисә тартылган гармун күреген искә төшерә». Саҗидә хәтта баскычтан түбән төшәргә дә уйлаган иде, ләкин Сафа аны туктатып калды. «Кирәкмәс», – диде ул. «Без бит синең белән мондый баскычлардан йөрергә күнекмәгән. Кеше көлдерүебез бар. Әйдә, кайтыйк инде».
Кичкә таба алар, озак йөрүдән тамам арып талып, кире мосафирханәгә кайтып керделәр. Ибраһим Әдегәев бераз соңарак калып булса да, күченеп китүчеләрнең һәммәсенә паспортлар юнәтә алды. Әгәр дә шул вакыт Одессага зур бер төркем хаҗга баручылар килеп төшеп, алар өчен торак урыннарын бушатырга кирәк булмаса, ул бәлки шактый зур табыш китерүче Мәүлә кылы кешеләрен алай бик тиз озатырга да ашыкмаган булыр иде. Аларга Греция пароходының 4-нче классына утыру өчен билетлар алынды. Ибраһим һәрбер билетны үз бәясеннән кыйммәткәрәк сатты билгеле. Аның бу хәйләсен белмәгән кешеләр Одессадагы кыйбатчылыкка үзара зарланышып алсалар да, үзләренең тиздән бәхет вәгъдә иткән Төркиягә барып җитәчәкләрен уйлап, сатулашып тормадылар. Билет хакында, мосафирханәдә тору хакында Ибраһим таләп иткән күләмдә түләделәр. Юл әйберләрен олауларга тиеп, күтәренке күңел һәм шат йөз белән алар портка төшеп киттеләр. Сезнең юлга чыгуыгыз турында хәлифәгә хәбәр ителде инде. Ул сезне каршыларга кешеләр җибәрер, дип белдерде озатучы агент. Бер катлы, тиз ышанучан крестьяннар бу сүзләрендә тулысынча чынга алдылар. Пароходка утырыр алдыннан һәрбер пассажирның билеты, паспорты, йөге тикшерелде. Аннары алар һәммәсе дә пароходка кереп, үз урыннарына урнаша башладылар. Мәүлә кылы кешеләре дә аскы палубада тау-тау булып өелеп торган чылбыр һәм юан арканнар арасына кысылышып утырдылар. Пароход су өстендә әкрен генә чайкалып тора. Люкларга ашыга-ашыга ниндидер йөкләр төйләр. Кая карама анда әрле-бирле чабып йөрүче матрослар күзгә чалына. Кузгалып китәргә инде нибары берничә минут кына вакыт калган иде. Күчеп китүчеләрне шатлык катыш, шомлы бер хис биләп алды. Тиздән бу ак шәһәр күздән югалып артта калачак. Ә алда аларны яңа ил, яңа җирләр көтә иде. Менә кузгалыр вакыт җиткәнен белдереп, пароход кычкыртты. Хатын-кызлар колакларын учлары белән каплап шәрелдәп җибәрделәр, бала-чага елаша башлады. Менә ничек кычкырта бит ул шайтан морҗасы. Котны алды каһар суккыры, диештеләр ирләр. Һәм изүләрен чишеп, авыз эченнән генә нидер укына-укына күкрәкләренә төкеренергә тотындылар. Пароход тизлеген арттыра барып, порттан ачык диңгезгә чыкты. Очы-кырые күренмәгән диңгез киңлеге, вак дулкыннарның пароход кырыена бәрелеп шыштырдавы һәм кайдадыр пароход карынында урнашкан машиналарның тонык гөрелдәве соңгы көннәрдә күп кайгы-хәсрәт кичереп алҗыган качакларны йокымсырата башлады. Бу рәхәт, исерткеч бер йокымсырау иде. Ул күчеп китүчеләр күңелендә янәдән киләчәк турындагы матур хыялларын тергезеп җибәрде. Ләкин шул вакыт диңгез кинәт бер юлы үзгәреп китте. Каяндыр каты җил чыгып, су өстендә куәтле дулкыннар күтәрелде. Офык ягыннан кара болытлар кузгалып, тиз арада алар бөтен дөньяны каплап алды. Кояш күздән югалды, тирә-якны шомландыргыч сорык караңгылык басты. Бу чыннан да давыл башлануы иде. Пароход дулкыннар белән көрәшеп, бизгәк тоткандай калтыранырга тотынды. Җил-давыл һаман көчәя барды. Пароходның як-ягында әледән-әле ак башлы су чүмәләләре һавага атылды. Хатын-кызлар куркудан бер-берсенә сыенышып, белгән дугаларын, тәүбәләрен пышылдадылар. Баштарак үзләрен батыррак тоткан ирләр дә тора-бара шомлана калды. Караңгылык тагын да куера төште. Дулкыннар пароходны әле бер якка, әле икенче якка чайкалдырды. Күпләрнең башы әйләнде. Караңгыда бер нәрсә күрерлек түгел. Бары тау-таш җимергән тавыш чыгарып, күккә атылган су чүмәләләренең әкияттәгедәй аксыл башлары гына күзгә чалынып китә иде. Баш әйләнүдән газап чигүче пассажирларның ыңгырашуы һәм диңгезнең дәһшәтле улавы иң батыр дигән кешеләрне дә чыдамлыкларын җуярга мәҗбүр итте. Көтмәгәндә таудай ишелеп килгән бер дулкын пароход кырына бәрелде дә, палубага күтәрелеп, галәмәт зур теле белән ялап алгандай, андагы кешеләрне һәм әйберләрне баштан аяк суга коендырды. Һәм икенче як бортның тимер рәшәткәсенә китереп кысты. Урыннарында ничектер тотынып калганнары актык көчләрен җыеп, абына-сөртенә тая егыла, бәләгә эләккәннәренә ярдәмгә ташландылар. Чираттагы дулкын кичкенәрәк иде инде. Шулай да диңгез моннан соң да әле яңа һөҗүмгә көч җыючы ерткыч сыман бик озак гайрәтен чәчеп маташты.
галәү. Мөхаҗирләр. Ундүртенче бүлек. Бүген пароход Истанбулга килеп җитәргә тиеш. Җил давыл басылды, болытлар таралып, фирүзәдәй зәңгәр күк йөзендә яңадан кояш күренде. Пароход өстендә зур ак чәчәк яфракчыклары сыман акчарлаклар өере бөтерелә. Алар атылган уктай кинәт кенә түбән ташланалар да, вак дулкыннар сыртында сикерешеп уйнаган бәләкәй балыкларны, яисә пароходтан пассажирлар ыргыткан ипи кисәкләрен эләктереп, яңадан аяз күккә күтәреләләр. Давыл вакытындагы коточкыч кичерешләр инде онытылган. Йомшак җил һәм кызу кояш нурлары астында күчеп баручыларның өс киемнәре һәм юл әйберләре кибеп килә. Шаяру сүзләре, күңелле көлешү тавышлары ишетелгәли. Сафа белән Саҗидә пароходның койрык өлешендә, тирә-якны тамаша кылып, сүзсез генә басып баралар. Акчарлыкларның табыш азык өчен шәрелди-шәрелди үзара талашуларын күзәтәләр иде. Кинәт пароход борынында басып торучы пассажирлар арасында җанлану башланды. Шатлыклы авазлар ишетелде. Сафа белән Саҗидә шул якка борылып карадылар. Еракта офык читендә тар кара тасма булып Төркия ярлары сызылып киткән иде. Пароход Босфор бугазына якынлашкан саен яр буйлары ачыкланганнан-ачыклана барды. Ниһаять, Босфор ярына урнашкан һәм кояш нурларына коенып утырган зиннәтле сарайлар һәм алар артында ерактарак Истанбул шәһәре үзе дә аермачык булып күренде. «Истанбул!» дип кычкырып җибәрде Саҗидә, эченә җыелган шатлыклы хисләрен тыя алмыйча. Аның шул бер сүзе электр тогы суккандай, һәммә кешене тетрәнергә мәҗбүр итте. Тормышта соңгы өметне, соңгы ышанычны гәүдәләндергән бәхет иле, сагынып көтеп алынган җир менә ул, күз алдында. Кешеләр берсен-берсе бүлә-бүлә төрле яктан, ниһаять килеп җиттек, менә нинди икән ул Истанбул. Хәлифә җирендә рәхәт тормыш корып җибәрәбез, Алла бирса, дип шатлыкларын белдерергә ашыктылар. Хатыннар язмыш вәгъдә иткән бу зур шатлык алдында ничектер каушап калгандай, бер сүз әйтмичә, балаларын кочаклап, ирләренә сыена төштеләр. Үткәндә бердәй авыр тормыш газабы кичереп, хәзер дә киләчәк язмышны бергә каршыларга әзер торучы крестьяннар күңелендә бу чит-ят шәһәргә карата бер үк төрле уй-хисләр уянуы табигыйдыр. Һәрхәлдә диңгез ярына җәелеп утырган мәхәббәт Истанбул аларның һәммәсенә дә ягымлы һәм кунакчыл булып күренде. Әйтерсең лә ул колачын җәеп аларны үзенә чакырып тора, аларга ярдәм һәм тыныч тормыш вәгъдә итә иде. Беренче шатлык дулкыны бераз сүрелгәч тә, хатын-кызлар үзләренең әйберләре янына ташландылар. Калтыраган куллары белән ашык-пышык капчык авызларын кысып бәйләделәр. Имчәк балаларын биләүгә тереп, савыт-сабаларны җыйнап төйнәделәр. Бер нәрсәнең дә онытылып калмавына тәмам ышангач, һәр гаилә үз әйберләрен аерым-аерым бер урынга тезеп куйды. Ә ирләр ничегрәк күтәрсәң җайлырак булыр икән дигәндәй, авыр төенчекләрне кулларына алып, селеккәләп карадылар. Шәһәр инде уч төбендә яткан кебек аермачык булып күренә иде. Әнә ярларына акташ җәелгән диңгез буе урамы, әнә диңгез өстендә горуранә йөзеп йөргән аккош кебек чараган сарай күтәрелеп тора. Чараган сарайдан арарак яр буйлап берничә рәт булып хисарлар, таш коймалар сузылып киткән. Менә бәйләр бәй сарае, менә дулма бакчаның мәрмәр диварлары, ай һәм йолдызлары, менә йолдыз мәчетенең югарыга сузылган төз манаралары. Еракта Галата сарай манаралары шәүләләнеп күренә. Үскүдәрдән сулда, су уртасында Кызкала дигән ялгыз манара моңсуланып утыра. Төс һәм тышкы күренешләре белән гаҗәеп күп төрле зиннәтле сарайлар, төрбәләр, соклангыч мәчетләр һәм шуларның һәммәсе өстендә күккә таба биек манараларын сузып, Айя Суфия мәчете калкып тора. Ә тагында арырак Солтан Әхмәт мәчете, Сөләймания, Баязидия, Фатихия мәчетләре. Кая гына күз ташлама, зиннәтле сарайлар, манаралар, мәчетләр, хисарлар.
Мәүлә Колы крестьяннары үзләренең күз алдында ачылган бу гаҗәеп күренештән бөтенләй сихерләнеп калдылар. Нинди дә булса сарайга күзләрен төбәп өлгермиләр, игътибарларын шундук янәшәдәге мәчет үзенә җәлеп итә. Ул да булмый, әлеге мәчетне тәмам оныттырып, каяндыр биек манаралар, яңадан яңа сарай һәм һисарлар калкып чыга. Шулай итеп, бөтенесе бергә бутала, күренешләр күз алдында берсен икенчесеннән аера алмаслык сәер, чуар бер тап булып укмаша. Башка авылдашлары шикелле, Сафа белән Саҗидә дә әкияттәгедәй бу күренешкә таң калып карадылар. Пароход Бишекташ яныннан узганда, Саҗидәнең игътибарын чараган сарай белән дулма бакча арасындагы урталыкта Синан патша мәчетеннән бераз өскәрәк урнашкан ниндидер бина җәлеп итте. «Карале, тәре!» – дип кычкырып җибәрде ул кинәт, шиксез гаҗәпләнеп. «Әллә инде мәчет манарасына куйганнар? Әнә тегендә, күрәсеңме?» «Кайда, кайда? Әнә теге мәчеттән уң яктарак!» Һәммә кеше Саҗидә төртеп күрсәткән якка күзен төбәде. «Чыннан да чиркәүгә охшаган, тәресе дә бар», – диде Сафа. «Ничек инде ул алай? Изге хәлифә җирендә чиркәү булсын имеш», – диде кемдер төркем эченнән. «Монда да урыслар тора микәнни? Алар кая да җитешер. Чиркәү салып куйгач, димәк, торалар булып чыга». «Урыс тормаган кала юк», – дип куйды бер карт кеше, сүзгә катышып. «Ләкин бу чиркәү иске, күптән салынган чиркәү булырга тиеш. Аны әле мөгаен монда кәферләр хакимлек иткән заманда ук салган булганнардыр». Шул вакыт кинәт якорь чылбырлары чылтырады һәм пароход баруыннан туктады. Пассажирлар башларын югары күтәреп, Галатаны Халич бугазы аша Истанбул белән тоташтырган озын күпергә күзләрен текәделәр. Су өстен каплап алган күп санлы көймә кайыклар арасыннан үзенә юл яра-яра пароходка таба катер килгәне күренде. Катер килеп туктауга, пароходтан баскыч төшерделәр. Шул баскыч буенча палубага берничә төрек чиновнигы менде. Аларның ялтырап торган җиз төймәле кара мундирлары һәм башларына кигән кызыл фәсләре татар агайларын тәмам исертә калды. Алар авызларын колакларына җиткәнче йырып, хәлифә хадимнәреннән күзләрен алмадылар һәм бүтән пассажирларны терсәк йодрыклары белән төрткәли-төрткәли алгарак узарга тырыштылар. Ләкин тегеләр бу ягымлы күз карашларына игътибар да итмәстән, үзләрен каршы алучы капитан белән кул биреп күрештеләр дә, аңа нидер әйтә сөйли, каядыр кереп югалдылар. Мәүлә Колы крестьяннары башта бу чиновникларны хәлифә тарафыннан үзләрен каршы алыр өчен җибәрелгән кешеләрдер дип уйлаганнар иде. Ләкин хәзер алар күңелендә шик-шөбһә туды. Кем белсен, бәлкем, булар бөтенләй безне каршылар өчен килмәгәннәрдер. «Хәлифәнең бездән башка да эшләре юктыр дисеңмени?» – дип юатыштылар алар бер-берсен. Ул арада пароходны төрле яктан кайыклар сырып алды. Ни пассажирлардан булсын, ни кайыкчылардан булсын, әлегә баскыч буенча төшеп-менеп йөрүче кеше күренми иде. Шуңа да карамастан, Истанбулның изге туфрагына тизрәк аяк басарга омтылучы татар крестьяннары инде үзләренең йөк әйберләрен баскыч турысына ашыгып ташый да башлаганнар иде. «Эй, агай әфәнде!» – дип кычкыралар иде алар кайыкчыларга, палуба рәшәткәсе аша түбән иелеп. Грек матрослары дөньяның барлык телләрендә, шул җөмләдән русчада сүгенеп, крестьяннарны рәшәткә яныннан куаларга тотындылар. Изге хәлифә җирендә русча сүгенүне ишетеп, гаҗәпкә калган татар крестьяннары шундук буйсындылар. Пароходтан төшәргә әле ярамый торгандыр дип, кире үз урыннарына барып бастылар. Сабыр иткән морадына җиткән дигәндәй, тагын бераз көтик булмаса. Хәзер инде Истанбул бездән бер кая да качмас. Шулай көтә-көтә минутлар, сәгатьләр узды. Ниһаять, баягы төрек чиновниклары яңадан палубада күренде. Һәм пароход хезмәткәрләреннән берәүсе төшүчеләргә паспортларын өләшә башлады. Пассажирлар җиңел сулап куйдылар. Паспортлар өләшү тамамлангач, хәлифә хадимнәре капитан белән саубуллашып, баскычка таба юнәлделәр. Татар крестьяннары аларга «Әссәламу алейкум, тәкъсир!» дип кычкырып сәлам бирәләр иде. Кайберәүләр хәтта күрешергә дип кулын суза, яисә ишанга сәлам биргәндәй, кушучлаган кулларын йөзләренә куеп, җиңелчә баш иеп ала иде.
Икенче берәүләр исә становой алдында басып торгандай баш киемнәрен салып исәнләштеләр. Хәлифә хәдимнәре күздән югалгач та, пароходны каекчылар басып алды. Алар саранча көтүедәй пассажирларның багажларына ябырылдылар. Палуба өсте ят телдәге аңлаешсыз сүзләр өермәсенә күмелде. Багаж өчен каекчылар арасында бәхәс, ызгыш кубып, кайбер урыннарда бу бәхәс-ызгыш сугышуга кадәр барып җитте. Аеруча тавышланучыларны һәм сугыш чукмарларын матрослар палубадан кире куып төшерә торалар иде. Алар урынына күндәмрәк каекчылар менеп, эшкә шулар тотынгач кына пароходта бераз тынычлык урнашкандай булды. Каекчылар беренче һәм икенче классларда килүче бай сәяхәтчеләрнең күн тышлы һәйбәт чемоданнарын, юл капчыкларын һәм картон тартмаларын палубага алып чыгып, каекларга төйи башладылар. Бу эшне алар бик оста һәм тиз башкаралар иде. Пассажирлар берсе артыннан икенчесе китә торды, палуба бушый барды. Фәкать Мәүлә Колы качаклары гына, хәлифәдән махсус кешеләр килгәнне көтеп, әле һаман бер почмакта өелешеп торалар иде. Ләкин каршы алырга тиешле ул кешеләр һаман күренмәде. Әллә алар яр буенда көтәләр микән? Татар агайлары курка-курка гына атлап, тагын баскычка якынлаштылар һәм каекчылар белән сөйләшмәкче булдылар. Ләкин түбәннән җавап урынына сүгенү сүзләре генә ишетелде. Ә матрослар, класслы пассажирларга юлны буып торасыз дигәндәй, тупас рәвештә төрткәли-төрткәли аларны яңадан баскыч яныннан куалап җибәрделәр. Пароход тәмам бушап калды. Бер почмакта моңаеп басып торучы татарлардан башка палубада бүтән пассажирлар юк иде инде. Матрослар палубаны җыештыра башладылар. Аларның берсе татарлар төркеме янына килде дә, кулы белән шәһәр ягына таба төртеп күрсәтеп, нәрсәдер кычкырырга һәм урысчалап сүгенергә тотынды. Икенче берәүсе палуба рәшәткәсе аша бөгелеп, кулын былгый-былгый каекчыларны чакыра иде. Бай пассажирларның үзләрен һәм әйберләрен ярга ташыган өчен кесәгә шактый зур сума салып өлгергән каекчылар исә кәҗәләнәләр, килергә теләмиләр иде. Ахырда алар пароход килешенә соңга калган бүтән каекчыларны үз яннарына чакырып алып, ашыкмыйча гына нидер аңлашырга керештеләр. Ниһаять, яңа каекчылардан берничәсе төркемнән аерылды да, ишкәкләрен теләр-теләмәс кенә хәрәкәтләндереп, пароходка таба юнәлде. Аякларын көч-хәл белән өстерәп, ашыкмыйча гына алар палубага күтәрелделәр һәм татарлар янына килделәр дә, «Кәтәрелемме?» дип сорадылар. Төрекчә бу сүз илтеп куяргамы дигәнне белгертсә дә, татарлар аны «Күтәримме?» дип аңладылар. «Ярар, мәшәкатьләнмә, туганкай, алай ук бетерешкән кешеләрдән түгел. Үз әйберебезне үзебез дә күтәрербез. Калдыраламмы? Ягъни күтәрергәме?» Булары да безне калдырып китәргә җыена икән дип, татарлар тәмам куркуга төштеләр һәм бөтенесе бер юлы кубып, ялынырга, мөшкил хәлләрен аңлатырга керештеләр. «Син ачуланма инде, туган. Безне ярдәмеңнән мәхрүм итмә, монда калдырмагыз безне. Пашпортларыбыз бар, сүз тиярлек түгел. Түрәләрегез тикшерде, аны-моны әйтмәделәр». Бу якта, теге якта бер-берсе белән аңлаша алмый тәмам йөдәп бетте. Ахырда ярдәмгә бер грек матросы килде. Бу матрос үзен Россиядән килгән теләсә кем белән сөйләшеп аңлашырлык дәрәҗәдә урыс телен белүчегә хисаплый иде. Әммә аның Одесса яһүдиләреннән нинди юллар беләндер отып алган ярым урысчасы авыл базарында чүлмәк сатучы урыс агайның сөйләшү рәвешенә якында килмәгәнлектән, татарларга ул бөтенләй чит-ят бер тел булып тоелды. Шулай итеп, алар тагын берни аңламый калдылар. Үз нәүбәтендә матрос та татарларның урысча сөйләшүләренә төшенмәде. Ахыр чиктә ишарәләр белән сөйләшергә туры килде. Кул, баш, күз, каш ымнары, каяндыр кесә төбеннән табып алынган бакыр акча белән көмеш акча ярдәмендә сөйләшә аңлаша торгач, ниһаять үзара уртак бер фикергә киленде. Каекчылар палуба пассажирларыннан күпне каерып булмаслыгын алдан ук сизеп, хезмәт өчен артык зур түләү сорамадылар. Ярга чыгарга зар булган юлчылар да, сатулашып нидеп тормыйча, каек хуҗалары куйган бәһәгә бер юлы күнделәр һәм әйберләрен барлап чыгу юлына ташынырга керештеләр. Баскычтан беренче булып иң авыр йөк төеннәре күтәргән каекчылар төшә башлады.
Алар артыннан бала бишекләре, самавар һәм башка шуның ише йорт җиһазлары тоткан ирләр кузгалды. Аннары яшь балалы хатыннарга һәм яшүсмерләргә төшәргә нәүбәт җитте. Тар һәм дерелдәвек баскыч буйлап төшкәндә, тегеләренең дә, боларының да тәмам котлары алынды. Су өстендә чайкалып торган тутырыксыз каекларга кереп утыргач та, бу курку хисе аларны ташламады. 2-3 минуттан каеклар кәрваны яр буена барып җитте. Йөзләрен капламаган татар хатын-кызларының янәшәдә генә булуы картрак каекчыларны уңайсызлый иде күрәсең. Алар юл буе күз карашларын читкә алып, хатын-кызларга карамаска тырышып килделәр. Яшьрәкләре исә киресенчә, чибәр татар кызларын кымсыз бер кызыксыну белән күзәтеп, үзләренең аларга сокланып карауларын бөтенләй яшермиләр иде. Менә ул көтеп алынган изге җир туфрагы. Ләкин кайда соң аларны каршы алырга тиешле кешеләр? Ибраһим Әдегәев агенты Истанбулда күчеп килүчеләрне хәлифә тарафыннан махсус билгеләнгән кешеләр каршы алачак дигән иде бит. Ә алар һаман юк та юк. Хәер, күченеп килүчеләрне бөтенләй каршы алучы булмады дип әйтү дөрес булмас. Крестьяннар каеклардан бушаткан әйберләрен ташлы яр кырыена өеп куярга да өлгермәделәр, алар янына полицейскийлар белән жандармнар килеп җитте. Алар һич кемгә бер нәрсә аңлатып тормастан, мескен, надан, сәләмә крестьяннарны тупас рәвештә аркаларыннан төрткәләп, мыскыллы көлеп һәм сүгенеп, таможняга алып киттеләр. 15-нче бүлек. Кара язмыш үзенең рәхимсез кулын бер Мәүлә кылыга гына сузып калмады. Аның шомлы шаукымы башка бик күп татар авылларына кадәр барып җитте. Шул җөмләдән ул Бөгелмә өязенең Чокырлы авылында да үзенең эзләрен калдырган иде. Фетнә чуалышларга китергән сәбәпләр һәр җирдә бер төсле булган шикелле, бу фетнә чуалышларга катнашкан кешеләрнең язмышлары да соңыннан һәр җирдә бер төслерәк булып тәмамланды. Берәүләр астыртын гына эш йөртеп, вакытында хөкүмәт ягына аварга һәм шикле эзләрен яшерергә өлгерделәр. Ярлы халыкны башы-аягы белән түрәләргә сатып, үзләре гаепсез булып калдылар. Ярлы ябаганың бер өлеше исә Мәүлә кылыдагыча көчләп, ирексезләп Себергә озатылды. Ә бер өлеше мулла мәзин куштаннар коткысына бирелеп, Төркиягә күчеп китәргә мәҗбүр булды. Чокырлыда Габдрахман хәзрәт муллалык итә иде. Сабирҗан мәзиннең сәүдә-сату эшендәге хәйләкәрлеген, тапкырлыгын һәм Шәмси мулланың һәр мәсьәләдә алны-артны карап, сабырлык белән эш итү осталыгын бер үзендә берләштергән бу кеше Мостафа бай әйтмешли, бәләкәй генә инештән киң агымлы суга йөзеп чыга ала торган тәвәккәл адәмнәрдән санала иде. Көннәрдән бер көнне Габдрахман хәзрәткә Истанбулда укучы улыннан хат килеп төште. Хат саф төрек телендә язылган булып, аның баш өлеше элек-электән килгән гадәт буенча сәлам әйтү, исәнлек-саулык сорашу кебек гомуми гыйбарәләрдән тора һәм аннан соң булай дәвам итә иде. Мондагы гыйбрәтле һәм гаҗәеп хәбәрләрне язарга күптән җыенып йөрсәм дә, хатымны биреп җибәрердәй кеше табылмавы сәбәпле, шушы көнгә кадәр сабыр итәргә туры килде. Сезгә билгеле кайбер сәбәпләр аркасында хатны почта белән җибәрергә җөрьәт итмәдем. Бу хатны сезгә Садретдин Назыров дигән әдәм тапшырыр. Ул заманында Казанда Губайдуллиннарда хезмәт иткән. Ә бу елны Төркиягә сәфәр кылып, бераз вакыт Истанбулда һәм Бурсада торып китте. Ул гаять акыллы һәм көчле ихтыяр иясе бер әдәмдер. Мин аны һич икеләнмичә Татар Бисмаркы дип атап йөртер идем. Төркия мәмләкәтенең икътисади әхвалы белән яхшы хәбәрдар булганлыктан, ул сезгә бу хатымда телгә алынган мәсьәләләр турында үзеннән дә күп нәрсә өсти һәм аңлашылмаган нәрсәләрне аңлатып бирә алыр. Шуңа күрә сезгә аның белән күрешеп сөйләшергә киңәш итәм. Иң әүвәл үкенечле хәбәр булса да шуны әйтим. Госманлы Төркиясенә безнең моңарчы биреп килгән зур бәһәбез, ягъни аны бөтен дөньяга таралышкан мөселман халыкларының бердән-бер өметле терәге дигән карашыбыз бөтенләй хакыйкатьтән гайры нигезсез булган икән. Кайчандыр шанлы, кодрәтле булган бу дәүләтнең хәзер күләгәсе генә торып калган. Ул инде таркала,
бозыла башлаган бер мәетне хәтерләтәдер. Гомуми каушау, икеләнү, хөкүмәтнең чарасызлыгы, җәмгыятьнең бозыклыгы һәм һәрбер эштә хөкем сөргән башбаштаклык, томаналык хәзерге Төркиянең төп сыйфатлары әнә шулардыр. Шәйхелислам илнең идарәсенә законнар чыгаруга йогынты ясарга омтыла. Сәяси низаклар, каршылыклар туып кына тора. Чөнки чит мәмләкәтләр Төркиядә яшәүче христианнарны яклауны үзләренең төп вазифаларыннан берсе итеп саныйлар. Ә мондагы болгар экзархы, грек һәм әрмән патриархлары, хәтта җирле яһүдләрнең рухани башлыгы, хахам башы һәммәсе дә Европа алдында йырткыч төрекләрдән зарланыр өчен теләсә нинди сәбәптән файдаланырга әзер торалар. Үги баланың гаиләдәге мөшкел хәле һәркемгә билгеледер. Үги әтисе аны яратмый, читкә кага. Бичара бала бернинди иркәләү күрми, туйганчы ашамый, аның йоклаган җире дә кайдадыр караңгы почмакта була. Аны кыйныйлар, караңгы чоланга бикләп куялар, яисә яңгырлы салкын көндә урамга куып чыгаралар, адым сайын кыерсыталар, җәберлиләр. Шул ук вакытта ятимнең юк-бар шуклыкларын әлекләп кергән күршеләргә бөгелә-сыгыла рәхмәтләр яудыралар һәм алардан киләчәктә дә шулай әлекләп торуларын үтенәләр. Төрек хөкүмәте үзенең бичара халкына әнә шундый мәхәббәтсез үги ата кебек. Солтанның иксез-чиксез җәбер-золымына һәм һәрвакыт борчып торучы Европа мәмләкәтләренең таләпләренә буйсынып яшәргә мәҗбүр булган халык түземлекнең инде соңгы чигенә җиткән. Һәр кайда эзәрлекләү, хокуксызлык хөкем сөрә, авыр салымнар изә. Зарланып барырдай урын юк. Аз гына ризасызлык күрсәтү дә дәүләт күләмендәге җинаять булып исәпләнә. Андый кешене тотып зинданга ташлыйлар да, шуннан ул бөтенләй юкка чыга. Хөкем, тикшерү зарурияты булмаган бер искелектер. Босфор бугазы төбендә әнә шулай тавыш-тынсыз һәм эссез һәлак булганнарның саны бик күптер. Төрек зыялыларының алдыңгы вәкилләре төрмәләрдә утыра, яисә чит илләрдә файдасыз гомер кичерә. Иректә калганнарның да күбесе бөтен нәрсәгә кул селтәп үз кабыкларына кереп бикләнгәннәр һәм тормыш агымына җайлаша баралар. Дәүләт идарәсендә коточкыч төшенкелек, бозыклык хөкем сөрә. Тәҗрибәле мәэмуриятның бөтен көч, сәләте тишек капчыкны ямауга исраф ителәдер. Бүген бер тишекне ямасалар, иртәгә капчык икенче җиреннән сүтелә башлый. Дәүләтнең акча хәзинәсен үз контролендә тотучы чит мәмләкәтләр бурычка бирелгән акчалары өчен вакытында процент түләтү турында гына кайгырталар. Хәлифә Султан оештырган шау-шулы сәламлекләр дә, ягъни парадлар, асылда илдәге мөшкел хәлне халык күзеннән яшерү өчен эшләнә. Хөкүмәткә тугрылыклы матбугат исә Султан шәрәфенә мәдхияләр укудан, аның зиннәтле сарайларын, кәнизәкләрен, бәйрәм мәҗлесләрен күккә чөеп мактаудан ары узалмый. Чит ил капиталының Төркия өстеннән икътисади хакимияте шул кадәргә барып җиткән ки, Европаның эре дәүләтләре монда хәтта үз почталарына кадәр булдырганнар. Бу почталар аларга зур табыш китерә. Шул ук вакытта төрекнең милли почтасы көннән-көн бөлгенлеккә төшә бара. Сәүдә, санаигъ хәнәләр, ягъни промышленность предприятияләре, шуин юллар һәммәсе дә чит ил кешеләре кулында. Чит мәмләкәттән килгән ул кешеләр дәүләт өчен бик кыйммәткә төшәдер. Аларның үзләрен һәм мал-мөлкәтләрен хәвефтән саклау өчен хөкүмәткә үзәк шәһәрләрдә һәм олы юлларда шактый күп санлы гаскәр тотарга туры килә. Югыйсә, Алла сакласын, берәр француз борынын канатыр, яисә нинди дә булса грек сәүдәгәре үзенең берәр кыйммәтле нәрсәсен, әйтик, шырпы кабыннан бер бөртек шырпысын югалтыр да, бөтен халыкара мөнәсәбәтләрне чуалтырлык низак килеп чыгар. Анадолу игенчесенең үз җиреннән алган барлы-юклы уңышын аз гына файда белән булса да сатарлык мөмкинлеге булмавы. Шулай ук юлларның төзексезлеге халыкны торган саен хәерчеләндерә бара. Төрле алдакчы мәэмурлар тарафыннан таланып, явыз язмыш кочагына ташланган игенчеләр әдәм рәтле тормыш корудан тәмам өметләрен өзеп, угрылыкка яки юлбасарлык кәсебенә керешәләр. Шунысы кызык.
Бу юлбасарлык эше монда чит мәмләкәттән килгән кеше өчен гадәттән тыш бер төстә, әйтергә мөмкин, төрекләргә генә хас бер төстә алып барыла һәм шундый ук гадәттән тыш нәтиҗәләр белән тәмамлана. Гадәттә ул булай була. Юлбасарлар калада яисә берәр зур авылда чит мәмләкәттән килгән берәр кешегә, әйтик, нинди дә булса исерек урыска, Италияле урам карагына яисә сифилис авыруыннан чери башлаган французга һөҗүм итәләр дә, тегенең кулын, аягын бәйләп таулар арасына алып качалар. Урланган бу кешенең кардәш туганнарына озакламый юлбасарлардан хат килеп төшә. Хатта урланган кеше өчен теге яки бу күләмдә түләү соралып, соралган сумма түләнмәсә, урланучының үтереләчәге турында кисәтү ясалган була. Шуннан калганы инде бик тиз эшләнә. Урланучының кардәш туганнары шундук Төркиядәге илчеләренә мөрәҗәгать итәләр. Илче төрек хөкүмәтенә шикаят җибәрә. Соңгысы урланган кешене дәүләт хәзинәсендәге акча хисабына юлбасарлардан сатып алып, исән-имин килеш өенә кайтарта. Баш күтәрүләр берсе артыннан икенчесе алышынып тора. Хиҗаз белән Йәмәндәге бунтларга гарәп шәехләре җитәкчелек итә. Әлбәттә, анда хәлиткеч рольне инглизләрнең алтыны уйныйдыр. Чуалышларны бастырыр өчен Анадолудан крестьяннарны куып китерәләр. Алар бөтен тирә-якны канга батырып, шәһәр, авылларны җимерәләр, халыкны кыралар. Фәкать кайбер инсаниятле Европа дәүләтләре катышкач кына бу суеш тукталып кала. Төтенләп яткан шәһәр, авыллар, җир өстенә сибелгән яңа каберләр – булар һәммәсе дә күз алдында әле. Шулай ук бунтны бастыруда катнашып, исән калган крестьяннар да туган җирләренә кайтып җитәргә өлгермәгәннәр. Шул вакыт баш күтәрүнең нәтиҗәләренә йомгак ясала. Менә шунда ачыла да инде бунтның хикмәте. Шәехләргә кыйммәтле бүләкләр, мактау язулары өләшәләр, дәрәҗәләр бирәләр. Ләкин һәммәсеннән дә битәр әлеге инсаниятле Европа дәүләтләре отышлы кала. Алар мәшәкатьләре бәрабәренә Төркиядә табышлы санаи ханәләр төзү хокукына ия булалар. Бу хосуста бигрәк тә әлеге баш күтәрүне оештырган Англия зур калҗаны эләктерә. Аңа Төркиядә шуен юлы салу яисә нефть чыгару хокукы бирелә. Газеталар фитнәне бастыру тәэсиренә бирелеп, асыл зат гарәп халкына мәдхияләрен җырлап та бетерә алмыйлар, ул арада әрмән һәм көрд зәдәканнары, ягъни аксөякләре бунт күтәрәләр. Монда да күзгә күренми торган яшерен пружинны эзләргә кирәк. Озакламый ул табыла, һәм бер генә дә түгел, икәү табыла. Аларның берсен шул ук Англия, икенчесен Русия хәрәкәткә китерә икән. Бу бунтның да нәтиҗәсе турында язып торуның хикмәте юктыр. Ул Хиҗаз һәм Йәмән фитнәләре кебек үк бер төсле тәмамлана. Чираттагы Арнаутлар фитнәсеннән соң монополия һәм концессияләр инде Италия кулына да эләгәләр. Аннан соң әлеге яшерен пружинны Төркиянең күршесе Русия хәрәкәткә китерә һәм коралга Македония болгарлары яки серблар тотыналар. Аннан Грециягә чират җитә. Мәрмәрә диңгезенең кайсы да булса бер утравында греклар баш күтәрә. Төркия хөкүмәтенең бу чуалыш бунтлардагы хәле Хуҗа Насретдин хәле шикелле. Өе янында ниндидер тавыш, гауга ишетеп, Хуҗа Насретдин урамга йөгереп чыкканда, халыкны куаларга тотынган ди бит. Таягын кулына алган икән дә, юрганын төшереп җибәргән. Аннан оятка калып, юрганын алырга дип иелгәндә, янә таягын төшереп җибәргән. Тавыш гауга һаман көчәя бара икән. Насретдин тәмам ачуы чыгып, тагын таягына үрелгәндә, тагын юрганын төшереп җибәргән. Шул рәвешчә ахыры да, соңы да юк. Хәзер Төркиягә һәр тарафтан мөхаҗирләр агыла. Баш күтәргән кабиләләрнең үч алуыннан куркып, Криттан, Балкан ярыматавыннан, Гарәбстаннан төрек качаклары кайта. Алар һәммәсе дә Анадолуда төпләнергә телиләр һәм шул мәсьәләдә хөкүмәттән тиешле ярдәм сорыйлар. Аның соңында Русиянең дә төрле төбәкләреннән качак яһүдләр, дагстанлылар, татарлар күченеп килә башлады. Хәлләр менә шулай. Шул хәлләрне истә тотсак, төрле катлау төрек җәмәгатьчелегендә кузгалган ризасызлыкларның сәбәбе шаят яхшы аңлашыладыр. Илдәге хәзерге тәртипләргә каршы бигрәк тә
төрек зыялыларының алдыңгы өлешен берләштергән һәм яшь төрекләр дип йөртелгән партия каты көрәш алып бара. Булар күбесенчә Европа гыйльме алган кешеләрдер. Алар революцион юл белән илдә конституцияле дәүләт төзү, аның мөстәкыйльлеген ныгыту һәм шул рәвешчә аны тәмам таркалып бетүдән саклап калуны максат итеп куялар. Яшь төрекләр яшерен оешма. Шуңа күрә хәзерге хөкүмәт аны бик эзәрлекли. Кулга төшкән вәкилләрен каты җәзага тарта. Диңгез яры буендагы төрмә янында торучы бер танышымның: «Мин һәр төнне диңгез төбенә таш бәйләп ыргытылган тоткыннарның ачыргаланып кычкыруларын ишетәм» дигән сүзләрен һич онытасым юк. Төрек зыялылары арасында яшь төрекләрдән башка тагын берничә сәяси оешма бар. Мәмләкәтне һәлакәттән коткару өчен аларның һәр кайсы үз юлын күрсәтә. Бу оешмаларның игътибарга лаеклыларыннан османчыларны, панисламистларны һәм пантюркистларны күрсәтергә мөмкин. Сәяси яктан һәм шулай ук икътисади, дини мәсьәләләрдә дә гаять дәрәҗәдә каршылыклы фикерләрне үз эченә алган османчылар мәсләге хәзерге Төркия мәмләкәтендә торучы барлык халыкларны, милли һәм дини аерымлыкларына карамыйча, османнар дигән бер халыкка берләштерүне максат итеп куя. Шундый катгы юл белән алар иске Төркиянең барлык авыруларын бер юлы бетерергә өмет итәләр. Панисламистлар бөтен дөнья мөселманнарын бергә җыеп, хәлифә солтан кулы астына берләштерүне күздә тоталар. Хыяллары зурдан булса да, алар шушы коры хыяллардан ары китә алмаслар шикелле. Чөнки мөселман халыкларының төрле мәмләкәтләрдә таралып яшәве, рук һәм тел башкалыгы, төрле икътисади һәм сәяси зәмимнәр тәэсире белән барлыкка килгән гореф-гадәтләрендәге кискен каршылыклар бу мәсьәләне бик нык катлауландырачагы ачыктыр. Булар һәммәсе дә панисламизм мәсләгенең гамәлгә ашу мөмкинлеген шик астына алырга мәҗбүр итәдер. Ниһаять, пантюркистлар. Буларның территория мәсьәләсендәге теләк-хыяллары тагын да зуррак. Алар уенча, хәзерге вакытта чит мәмләкәтләр хакимлегендә, бигрәк тә Русия кул астында булган зур-зур мәйданнар бергә кушылырга тиеш. Пантюркистларның максаты хәзерге солтанат хәлифәне төрки халыкларының уртак ватаны итеп танып, соңыннан аны Бөек Туран дәүләтенә әверелдерүдер. Бу дәүләт бөтен дөнья йөзендәге тел һәм кан ягыннан бер-берсенә якын торган төрки-татар халыкларын берләштерүне күздә тота. Димәк, монда төрки кабиләләр яшәгән Кавказда, Төркстанда һәм ниһаять без татарлар да, ягъни мондагыча әйтсәк, шимали төрекләр дә керә дигән сүз. Пантюркизм урыс панславизмына каршы табигый рәвештә туган бер сәяси агым ул. Бу мәсләктә гамәлгә ашмаслык бер нәрсә дә юк. Минем үземә аларның кайбер тарафдарлары белән сөйләшергә туры килде. Алар арасында күренекле адәмнәр дә бар иде. Шул сөйләшүләрдән аңлашылганча, алар безне тел һәм кан кардәшләре итеп саныйлар һәм гомумән шимали төрекләр белән бик нык кызыксыналар. Хәзер сезгә Истанбул турында берничә сүз язып үтмәкче булам. Истанбул гаять зур һәм пычрак бер шәһәр ул. Фәкать Европаның иң яхшы шәһәрләре үрнәгендә төзелеп һәм җиһазланып, европалылар яшәгән өлеше генә үзенең матурлыгы, пөхтәлеге белән аерылып тора. Аны дәүләт эчендә дәүләт дип әйтергә мөмкин булыр иде. Анда Европадагыча гореф-гадәт һәм законнар буенча яшиләр. Истанбулда Европа һәм Америка эре фирмаларының агентларын һәм вәкилләрен күп очратырга була. Шул ук вакытта монда дөньяның һәр тарафыннан кара кәсепле төрле адәмнәр, ватаннарыннан сөрелгән җинаятьчеләр, качаклар җыйналган. Безнең татарлар да шактый күп. Мал-мөлкәтен җилгә очырып, кредиторлардан качып киткән сәүдәгәрләр, яшүсмер кызларга никах укыган өчен указлары алынган муллалар, ниндидер кыңгыр эшләргә буталып, вакытында ришвәт биреп котыла алмыйча, Русиядән сөрелгән ишаннар, хатын-кызларны көчләүдә гаепләнеп куылган мәзиннәр, һәр төрлесеннән бар. Алар үзләрен православие Русиясендә ислам дине өчен җәбер күргән кешеләр итеп саныйлар. Һәм монда да дин әһелләренә якынрак булырга тырышалар. Булар тирәсендә тагын да кара эшлерәк икенче бер төркем татарлар кайнаша. Алар арасында урлаша тотылып та, хөкемнән качкан Касыйм сәүдәгәрләрен, элеккеге маклерларны,
Хәттәки качак җинаятьчеләрен дә очратырга мөмкин. Аларның бер ишесе хаҗга баручыларны һәм күченеп килүчеләрне алдап көн күрә, икенче берләре Русиядан качып киткән ишан мәзиннәрне торган җирләре турында Төркиядәге урыс консулына әйтү белән куркытып, шулардан тамган садака исәбенә яши. Ә инде Төркиягә күчеп килгәч, яхшырак урынга урнашкан һәм иң оста казыйларча халыкны талый белгән мөхаҗирләр тирәсендә төрек бәйләрендә лакей, пешекчеләр булып хезмәт итүче тагын бер зур төркем бөтерелә. Җәмгыятьтәге урыннарыннан файдаланып, булар төрле вак кәсепләр белән шөгыльләнәләр, низаклар оештыралар һәм гомумән мөхаҗирләр даирәсендә йогынтылы кешеләр булып исәпләнәләр. Буларга тагын биредәге дәрвишләргә мөрид булып йөрүче күндәм шәкертләрне, солдатка барудан качып килгән мәхдүмнәрне, төрле сукбай, хәерчеләрне, алдакчыларны һәм башка шуның ише каракларны да өстәсәк, Истанбулдагы безнең татар җәмгыяте бөтен тулылыгы белән күз алдына килеп басар. Хәер, шул ук сүзләрне башка милләтләр турында да әйтергә булыр иде. Аларның да мондагы тормыш хәлләре шуннан күңелле түгел. Дөрес, татар яшьләре арасында Истанбулга укырга дип килүчеләр дә бар. Алар монда белем алып, соңыннан туган илгә кайту һәм үз халкыбызга хезмәт күрсәтү турында хыялланалар. Ләкин алар бик аз һәм иҗтимагый тормыштан бер кадәр читтә торалар. Шуңа да карамастан мин үземнең монда килүем өчен үкенмим. Төркия никадәр генә чирканыч хәлдә булса да, ул безнең үзебезнекедер. Халифәтнең сәяси зәгыйфлеге һәм солтанатның чит илләргә икътисади буйсынганлыгы никадәр генә көчле булмасын, шулай да ул мөстәкыйль бер мәмләкәт буларак яшидер. Әйткәнемчә, хәзерге Төркия ямьсез, күңелсез, әммә ул укып, үзенең фикри дөньясын киңәйтергә һәм мәдәни булырга теләгән кешеләргә шактый зур мөмкинлекләр ача. Һәр хәлдә, мин үзем туган илемдә ул кадәр мөмкинлекне бер кайчанда таба алмаган булыр идем. Мин монда ала алган бөтен нәрсәне алырга телим, аннан инде үзлегемнән укыячакмын. Әгәр дә сез минем бу хатымда кузгатылган пантюркизм мәсләге турында безнең алдынгы муллаларыбыз һәм байларыбыз белән сөйләшеп, җавап хатыгызда аларның фикерләрен язып җибәрсәгез, бик яхшы булыр иде. Хатны почта белән юлламыйча, кеше аркылы җибәргә кирәклеген әйтеп тормыйм, анысын үзегез беләсездер. Аллаһы Тәгаләдән сезгә озын гомер һәм сәламәтлек теләп калучы улыгыз Сөләйман. Истанбул, 15 март 1897 ел. Галәү. Мөхаҗирләр. Унбишенче бүлек. Кара язмыш үзенең рәхимсез кулын бер Мәүлә кылыга гына сузып калмады. Аның шомлы шаукымы башка бик күп татар авылларына кадәр барып җитте. Шул җөмләдән ул Бөгелмә өязенең Чокырлы авылында да үзенең эзләрен калдырган иде. Фитнә чуалышларга китергән сәбәпләр һәр җирдә бер төсле булган шикелле, бу фитнә чуалышларга катнашкан кешеләрнең язмышлары да соңыннан һәр җирдә бер төслерәк булып тамамланды. Берәүләр астыртын гына эш йөртеп, вакытында хөкүмәт ягына аварга һәм шикле эзләрен яшерергә өлгерделәр.
Ярлы халыкны башы-аягы белән түрәләргә сатып, үзләре гаепсез булып калдылар. Ярлы ябаганың бер өлеше исә Мәүлә Кылыдагыча көчләп-ирексезләп Себергә озатылды. Ә бер өлеше Мулла Мәзин куштаннар коткысына бирелеп, Төркиягә күчеп китәргә мәҗбүр булды. Чокырлыда Габдрахман хәзрәт муллалык итә иде. Сабирҗан Мәзиннең сәүдә-сату эшендәге хәйләкәрлеген, тапкырлыгын һәм Шәмси мулланың һәр мәсьәләдә алны-артны карап, сабырлык белән эш итү осталыгын бер үзендә берләштергән бу кеше Мостафа бай әйтмешли, бәләкәй генә инештән киң агымлы суга йөзеп чыга ала торган тәвәккәл әдәмнәрдән санала иде. Көннәрдән бер көнне Габдрахман хәзрәткә Истанбулда укучы улыннан хат килеп төште. Хат саф төрек телендә язылган булып, аның баш өлеше элек-электән килгән гадәт буенча сәлам әйтү, исәнлек-саулык сорашу кебек гомуми гыйбарәләрдән тора һәм аннан соң болай дәвам итә иде. Мондагы гыйбрәтле һәм гаҗәеп хәбәрләрне язарга күптән җыенып йөрсәм дә, хатымны биреп җибәрердәй кеше табылмавы сәбәпле, шушы көнгә кадәр сабыр итәргә туры килде. Сезгә билгеле кайбер сәбәпләр аркасында хатны почта белән җибәрергә җөрьәт итмәдем. Бу хатны сезгә Садретдин Назыров дигән әдәм тапшырыр. Ул заманында Казанда Губайдуллиннарда хезмәт иткән. Ә бу елны Төркиягә сәфәр кылып, бераз вакыт Истанбулда һәм Бурсада торып китте. Ул гаять акыллы һәм көчле ихтыяр иясе бер әдәмдер. Мин аны һич икеләнмичә Татар Бисмаркы дип атап йөртер идем. Төркия мәмләкәтенең икътисади әхвалы белән яхшы хәбәрдар булганлыктан, ул сезгә бу хатымда телгә алынган мәсьәләләр турында үзеннән дә күп нәрсә өсти һәм аңлашылмаган нәрсәләрне аңлатып бирә алыр. Шуңа күрә сезгә аның белән күрешеп сөйләшергә киңәш итәм. Иң әвәл үкенечле хәбәр булса да шуны әйтим. Госманлы Төркиясенә безнең моңарчы биреп килгән зур бәһәбез, ягъни аны бөтен дөньяга таралышкан мөселман халыкларының бердән-бер өметле терәге дигән карашыбыз бөтенләй хакыйкатьтән гайры нигезсез булган икән. Кайчандыр шанлы, кодрәтле булган бу дәүләтнең хәзер күләгәсе генә торып калган. Ул инде таркала, бузыла башлаган бер мәетне хәтерләтәдер. Гомуми каушау, икеләнү, хөкүмәтнең чарасызлыгы, җәмгыятьнең бозыклыгы һәм һәрбер эштә хөкем сөргән башбаштаклык, томаналык хәзерге Төркиянең төп сыйфатлары әнә шулардыр. Шәйхелислам илнең идарәсенә законнар чыгаруга йогынты ясарга омтыла. Сәяси низаклар, каршылыклар туып кына тора. Чөнки чит мәмләкәтләр Төркиядә яшәүче христианнарны яклауны үзләренең төп вазифаларыннан берсе итеп саныйлар. Ә мондагы болгар экзархы, грек һәм әрмән патриархлары, хәтта җирле яһүдләрнең рухани башлыгы, хахам башы һәммәсе дә Европа алдында йырткыч төрекләрдән зарланыр өчен теләсә нинди сәбәптән файдаланырга әзер торалар. Үги баланың гаиләдәге мөшкел хәле һәркемгә билгеледер. Үги әтисе аны яратмый, читкә кага. Бичара бала бернинди иркәләү күрми, туйганча ашамый, аның йоклаган җире дә кайдадыр караңгы почмакта була. Аны кыйныйлар, караңгы чоланга бикләп куялар, яисә яңгырлы салкын көндә урамга куып чыгаралар, адым саен кыерсыталар, җәберлиләр. Шул ук вакытта ятимнең юк-бар шуклыкларын әләкләп кергән күршеләргә бөгелә-сыгыла рәхмәтләр яудыралар һәм алардан киләчәктә дә шулай әләкләп торуларын үтенәләр. Төрек хөкүмәте үзенең бичара халкына әнә шундый мәхәббәтсез үги ата кебек. Солтанның иксез-чиксез җәбер-золымына һәм һәрвакыт борчып торучы Европа мәмләкәтләренең таләпләренә буйсынып яшәргә мәҗбүр булган халык түземлекнең инде соңгы чигенә җиткән. Һәр кайда эзәрлекләү, хокуксызлык хөкем сөрә, авыр салымнар изә. Зарланып барырдай урын юк. Аз гына ризасызлык күрсәтү дә дәүләт күләмендәге җинаять булып исәпләнә. Андый кешене тотып зинданга ташлыйлар да, шуннан ул бөтенләй юкка чыга. Хөкем, тикшерү зарурияты булмаган бер искелектер. Босфор бугазы төбендә әнә шулай тавыш-тынсыз һәм эссез һәлак булганнарның саны бик күптер. Төрек зыялыларының алдыңгы вәкилләре төрмәләрдә утыра, яисә чит илләрдә файдасыз гомер кичерә. Иректә калганнарның да күбесе
бөтен нәрсәгә кул селтәп, үз кабыкларына кереп бикләнгәннәр һәм тормыш агымына җайлаша баралар. Дәүләт идарәсендә коточкыч төшенкелек, бозыклык хөкем сөрә. Тәҗрибәле мәэмуриятның бөтен көч, сәләте тишек капчыкны ямауга исраф ителәдер. Бүген бер тишекне ямасалар, иртәгә капчык икенче җиреннән сүтелә башлый. Дәүләтнең акча хәзинәсен үз контролендә тотучы чит мәмләкәтләр бурычка бирелгән акчалары өчен вакытында процент түләтү турында гына кайгырталар. Хәлифә Солтан оештырган шау-шулы сәламлекләр дә, ягъни парадлар, асылда илдәге мөшкел хәлне халык күзеннән яшерү өчен эшләнә. Хөкүмәткә тугрылыклы матбугат исә Солтан шәрәфенә мәдхияләр укудан, аның зиннәтле сарайларын, кәнизәкләрен, бәйрәм мәҗлесләрен күккә чөеп мактаудан ары уза алмый. Чит ил капиталының Төркия өстеннән икътисади хакимияте шул кадәргә барып җиткән ки, Европаның эре дәүләтләре монда хәтта үз почталарына кадәр булдырганнар. Бу почталар аларга зур табыш китерә. Шул ук вакытта төрекнең милли почтасы көннән-көн бөлгенлеккә төшә бара. Сәүдә, санаигъ хәнәләр, ягъни промышленность предприятияләре, шуин юллар һәммәсе дә чит ил кешеләре кулында. Чит мәмләкәттән килгән ул кешеләр дәүләт өчен бик кыйммәткә төшәдер. Аларның үзләрен һәм мал-мөлкәтләрен хәвефтән саклау өчен хөкүмәткә үзәк шәһәрләрдә һәм олы юлларда шактый күп санлы гаскәр тотарга туры килә. Югыйсә, Алла сакласын, берәр француз борынын канатыр, яисә нинди дә булса грек сәүдәгәре үзенең берәр кыйммәтле нәрсәсен, әйтик, шырпы кабыннан бер бөртек шырпысын югалтыр да, бөтен халыкара мөнәсәбәтләрне чуалтырлык низак килеп чыгар. Анадолу игенчесенең үз җиреннән алган барлы-юклы уңышын аз гына файда белән булса да сатарлык мөмкинлеге булмавы. Шулай ук юлларның төзексезлеге халыкны торган саен хәерчеләндерә бара. Төрле алдакчы мәэмурлар тарафыннан таланып, явыз язмыш кочагына ташланган игенчеләр әдәм рәтле тормыш корудан тәмам өметләрен өзеп, угрылыкка яки юлбасарлык кәсебенә керешәләр. Шунысы кызык. Бу юлбасарлык эше монда чит мәмләкәттән килгән кеше өчен гадәттән тыш бер төстә, әйтергә мөмкин, төрекләргә генә хас бер төстә алып барыла һәм шундый ук гадәттән тыш нәтиҗәләр белән тәмамлана. Гадәттә ул булай була. Юлбасарлар калада яисә берәр зур авылда чит мәмләкәттән килгән берәр кешегә, әйтик, нинди дә булса исерек урыска, Италияле урам карагына яисә сифилис авыруыннан чери башлаган французга һөҗүм итәләр дә, тегенең кулын, аягын бәйләп таулар арасына алып качалар. Урланган бу кешенең кардәш туганнарына озакламый юлбасарлардан хат килеп төшә. Хатта урланган кеше өчен теге яки бу күләмдә түләү соралып, соралган сумма түләнмәсә, урланучының үтереләчәге турында кисәтү ясалган була. Шуннан калганы инде бик тиз эшләнә. Урланучының кардәш туганнары шундук Төркиядәге илчеләренә мөрәҗәгать итәләр. Илче төрек хөкүмәтенә шикаят җибәрә. Соңгысы урланган кешене дәүләт хәзинәсендәге акча хисабына юлбасарлардан сатып алып, исән-имин килеш өенә кайтарта. Баш күтәрүләр берсе артыннан икенчесе алышынып тора. Хиҗаз белән Йәмәндәге бунтларга гарәп шәехләре җитәкчелек итә. Әлбәттә, анда хәлиткеч рольне инглизләрнең алтыны уйныйдыр. Чуалышларны бастырыр өчен Анадолудан крестьяннарны куып китерәләр. Алар бөтен тирә-якны канга батырып, шәһәр, авылларны җимерәләр, халыкны кыралар. Фәкать кайбер инсаниятле Европа дәүләтләре катышкач кына бу суеш тукталып кала. Төтенләп яткан шәһәр, авыллар, җир өстенә сибелгән яңа каберләр, булар һәммәсе дә күз алдында әле. Шулай ук бунтны бастыруда катнашып, исән калган крестьяннар да туган җирләренә кайтып җитәргә өлгермәгәннәр. Шул вакыт баш күтәрүнең нәтиҗәләренә йомгак ясала. Менә шунда ачыла да инде бунтның хикмәте. Шәехләргә кыйммәтле бүләкләр, мактау язулары өләшәләр, дәрәҗәләр бирәләр. Ләкин һәммәсеннән дә битәр әлеге инсаниятле Европа дәүләтләре отышлы кала. Алар мәшәкатьләре бәрабәренә Төркиядә табышлы санаигъ хәнәләр төзү хокукына ия булалар. Бу хусуста бигрәк тә әлеге баш күтәрүне оештырган Англия зур калҗаны эләктерә. Аңа Төркиядә шуен юлы салу,
яисә нефть чыгару хокукы бирелә. Газеталар фетнәне бастыру тәэсиренә бирелеп, асыл зат гарәп халкына мәдхияләрен җырлап та бетерә алмыйлар, ул арада әрмән һәм көрд зәдәканнары, ягъни аксөякләре бунт күтәрәләр. Монда да күзгә күренми торган яшерен пружинны эзләргә кирәк. Озакламый ул табыла, һәм бер генә дә түгел, икәү табыла. Аларның берсен шул ук Англия, икенчесен Русия хәрәкәткә китерә икән. Бу бунтның да нәтиҗәсе турында язып торуның хикмәте юктыр. Ул Хиҗаз һәм Йәмән фетнәләре кебек үк бер төсле тамамлана. Чираттагы Арнаутлар фетнәсеннән соң монополия һәм концессияләр инде Италия кулына да эләгәләр. Аннан соң әлеге яшерен пружинны Төркиянең күршесе Русия хәрәкәткә китерә һәм коралга Македония болгарлары яки серблар тотыналар. Аннан Грециягә чират җитә. Мәрмәрә диңгезенең кайсы да булса бер утравында греклар баш күтәрә. Төркия хөкүмәтенең бу чуалыш бунтлардагы хәле Хуҗа Насретдин хәле шикелле. Өе янында ниндидер тавыш, гауга ишетеп, Хуҗа Насретдин урамга йөгереп чыкканда, халыкны куаларга тотынган ди бит. Таягын кулына алган икән дә, юрганын төшереп җибәргән. Аннан оятка калып, юрганын алырга дип иелгәндә, янә таягын төшереп җибәргән. Тавыш гауга һаман көчәя бара икән. Насретдин тәмам ачуы чыгып, тагын таягына үрелгәндә, тагын юрганын төшереп җибәргән. Шул рәвешчә ахыры да, соңы да юк. Хәзер Төркиягә һәр тарафтан мөхаҗирләр агыла. Баш күтәргән кабиләләрнең үч алуыннан куркып, Криттан, Балкан ярыматавыннан, Гарәбстаннан төрек качаклары кайта. Алар һәммәсе дә Анадолуда төпләнергә телиләр һәм шул мәсьәләдә хөкүмәттән тиешле ярдәм сорыйлар. Аның соңында Русиянең дә төрле төбәкләреннән качак яһүдләр, дагыстанлылар, татарлар күченеп килә башлады. Хәлләр менә шулай. Шул хәлләрне истә тотсак, төрле катлау төрек җәмәгатьчелегендә кузгалган ризасызлыкларның сәбәбе шаят яхшы аңлашыладыр. Илдәге хәзерге тәртипләргә каршы бигрәк тә төрек зыялыларының алдынгы өлешен берләштергән һәм яшь төрекләр дип йөртелгән партия каты көрәш алып бара. Булар күбесенчә Европа гыйльме алган кешеләрдер. Алар революцион юл белән илдә конституцияле дәүләт төзү, аның мөстәкыйльлеген ныгыту һәм шул рәвешчә аны тәмам таркалып бетүдән саклап калуны максат итеп куялар. Яшь төрекләр яшерен оешма. Шуңа күрә хәзерге хөкүмәт аны бик эзәрлекли. Кулга төшкән вәкилләрен каты җәзага тарта. Диңгез яры буендагы төрмә янында торучы бер танышымның: «Мин һәр төнне диңгез төбенә таш бәйләп ыргытылган тоткыннарның ачыргаланып кычкыруларын ишетәм» дигән сүзләрен һич онытасым юк. Төрек зыялылары арасында яшь төрекләрдән башка тагын берничә сәяси оешма бар. Мәмләкәтне һәлакәттән коткару өчен аларның һәр кайсы үз юлын күрсәтә. Бу оешмаларның игътибарга лаеклыларыннан османчыларны, панисламистларны һәм пантюркистларны күрсәтергә мөмкин. Сәяси яктан һәм шулай ук икътисади, дини мәсьәләләрдә дә гаять дәрәҗәдә каршылыклы фикерләрне үз эченә алган османчылар мәсләге хәзерге Төркия мәмләкәтендә торучы барлык халыкларны, милли һәм дини аерымлыкларына карамыйча, османнар дигән бер халыкка берләштерүне максат итеп куя. Шундый катгы юл белән алар иске Төркиянең барлык авыруларын бер юлы бетерергә өмет итәләр. Панисламистлар бөтен дөнья мөселманнарын бергә җыеп, хәлифә солтан кулы астына берләштерүне күздә тоталар. Хыяллары зурдан булса да, алар шушы коры хыяллардан ары китә алмаслар шикелле. Чөнки мөселман халыкларының төрле мәмләкәтләрдә таралып яшәве, рук һәм тел башкалыгы, төрле икътисади һәм сәяси зәмимнәр тәэсире белән барлыкка килгән гореф-гадәтләрендәге кискен каршылыклар бу мәсьәләне бик нык катлауландырачагы ачыктыр. Булар һәммәсе дә панисламизм мәсләгенең гамәлгә ашу мөмкинлеген шик астына алырга мәҗбүр итәдер. Ниһаять, пантюркистлар. Буларның территория мәсьәләсендәге теләк-хыяллары тагын да зуррак. Алар уенча, хәзерге вакытта чит мәмләкәтләр хакимлегендә, бигрәк тә Русия кул астында булган зур-зур мәйданнар бергә кушылырга тиеш. Пантюркистларның максаты хәзерге солтанат хәлифәне төрки халыкларының уртак ватаны итеп танып, соңыннан аны Бөек Туран дәүләтенә әверелдерүдер.
Бу дәүләт бөтен дөнья йөзендәге тел һәм кан ягыннан бер-берсенә якын торган төрки-татар халыкларын берләштерүне күздә тота. Димәк, монда төрки кабиләләр яшәгән Кавказда, Төркстанда һәм ниһаять без татарлар да, ягъни мондагыча әйтсәк, шимали төрекләр дә керә дигән сүз. Пантюркизм урыс панславизмына каршы табигый рәвештә туган бер сәяси агым ул. Бу мәсләктә гамәлгә ашмаслык бер нәрсә дә юк. Минем үземә аларның кайбер тарафдарлары белән сөйләшергә туры килде. Алар арасында күренекле әдәмнәр дә бар иде. Шул сөйләшүләрдән аңлашылганча, алар безне тел һәм кан кардәшләре итеп саныйлар һәм гомумән шимали төрекләр белән бик нык кызыксыналар. Хәзер сезгә Истанбул турында берничә сүз язып үтмәкче булам. Истанбул гаять зур һәм пычрак бер шәһәр ул. Фәкать Европаның иң яхшы шәһәрләре үрнәгендә төзелеп һәм җиһазланып, европалылар яшәгән өлеше генә үзенең матурлыгы, пөхтәлеге белән аерылып тора. Аны дәүләт эчендә дәүләт дип әйтергә мөмкин булыр иде. Анда Европадагыча гореф-гадәт һәм законнар буенча яшиләр. Истанбулда Европа һәм Америка эре фирмаларының агентларын һәм вәкилләрен күп очратырга була. Шул ук вакытта монда дөньяның һәр тарафыннан кара кәсепле төрле әдәмнәр, ватаннарыннан сөрелгән җинаятьчеләр, качаклар җыйналган. Безнең татарлар да шактый күп. Мал-мөлкәтен җилгә очырып, кредиторлардан качып киткән сәүдәгәрләр, яшүсмер кызларга никах укыган өчен указлары алынган муллалар, ниндидер кыңгыр эшләргә буталып, вакытында ришвәт биреп котыла алмыйча, Русиядән сөрелгән ишаннар, хатын-кызларны көчләүдә гаепләнеп куылган мәзиннәр, һәр төрлесеннән бар. Алар үзләрен православие Русиясендә ислам дине өчен җәбер күргән кешеләр итеп саныйлар. Һәм монда да дин әһелләренә якынрак булырга тырышалар. Булар тирәсендә тагын да кара эшлерәк икенче бер төркем татарлар кайнаша. Алар арасында урлаша тотылып та, хөкемнән качкан Касыйм сәүдәгәрләрен, элеккеге маклерларны, хәтта ки качак җинаятьчеләрне дә очратырга мөмкин. Аларның бер ишесе хаҗга баручыларны һәм күченеп килүчеләрне алдап көн күрә, икенче берләре Русиядән качып киткән ишан-мәзиннәрне торган җирләре турында Төркиядәге урыс консулына әйтү белән куркытып, шулардан тамган садака исәбенә яши. Ә инде Төркиягә күчеп килгәч, яхшырак урынга урнашкан һәм иң оста казыйларча халыкны талый белгән мөхаҗирләр тирәсендә төрек бәйләрендә лакей, пешекчеләр булып хезмәт итүче тагын бер зур төркем бөтерелә. Җәмгыятьтәге урыннарыннан файдаланып, булар төрле вак кәсепләр белән шөгыльләнәләр, низаклар оештыралар һәм гомумән мөхаҗирләр даирәсендә йогынтылы кешеләр булып исәпләнәләр. Буларга тагын биредәге дәрвишләргә мөрид булып йөрүче күндәм шәкертләрне, солдатка барудан качып килгән мәхдүмнәрне, төрле сукбай, хәерчеләрне, алдакчыларны һәм башка шуның ише каракларны да өстәсәк, Истанбулдагы безнең татар җәмгыяте бөтен тулылыгы белән күз алдына килеп басар. Хәер, шул ук сүзләрне башка милләтләр турында да әйтергә булыр иде. Аларның да мондагы тормыш хәлләре шуннан күңелле түгел. Дөрес, татар яшьләре арасында Истанбулга укырга дип килүчеләр дә бар. Алар монда белем алып, соңыннан туган илгә кайту һәм үз халкыбызга хезмәт күрсәтү турында хыялланалар. Ләкин алар бик аз һәм иҗтимагый тормыштан бер кадәр читтә торалар. Шуңа да карамастан мин үземнең монда килүем өчен үкенмим. Төркия никадәр генә чирканыч хәлдә булса да, ул безнең үзебезнекедер. Халифәтнең сәяси зәгыйфлеге һәм солтанатның чит илләргә икътисади буйсынганлыгы никадәр генә көчле булмасын, шулай да ул мөстәкыйль бер мәмләкәт буларак яшидер. Әйткәнемчә, хәзерге Төркия ямьсез, күңелсез, әммә ул укып, үзенең фикри дөньясын киңәйтергә һәм мәдәни булырга теләгән кешеләргә шактый зур мөмкинлекләр ача. Һәр хәлдә, мин үзем туган илемдә ул кадәр мөмкинлекне бер кайчанда таба алмаган булыр идем. Мин монда ала алган бөтен нәрсәне алырга телим, аннан инде үзлегемнән укыячакмын. Әгәр дә сез минем бу хатымда кузгатылган пантюркизм мәсләге турында безнең алдынгы муллаларыбыз һәм байларыбыз белән сөйләшеп, җавап хатыгызда аларның фикерләрен язып җибәрсәгез, бик яхшы булыр иде.
Хатны почта белән юлламыйча, кеше аркылы җибәрергә кирәклеген әйтеп тормыйм. Анысын үзегез беләсездер. Аллаһы Тәгаләдән сезгә озын гомер һәм сәламәтлек теләп калучы улыгыз Сөләйман. Истанбул, 15 март 1897 ел. Мәхмүд Галәү. Мөхаҗирләр. Хатта язылган хәбәрләр Габдрахман хәзрәтне гаҗәпләндермәде дә, артык пошындырмады да. Төркиядәге хәлләр аңа яхшы таныш иде. Киресенчә, бызык Истанбулның кайнап торган тормыш күренешләрен күз алдына китергәч, аның күңелендә үкенүгә охшаш ниндидер бер хис тугандай булды. Менә ул анда яши белер иде. Аның акылы, зирәклеге белән анда һәммәсенең борынына чиертергә һәм кыска гына арада чиреп байырга мөмкин булыр иде. Дан, шөһрәт яратучы хәзрәт үзенең күңелендә зур уй йөртә. 30 миллионлы мөселман милләтенең аксакалларыннан берсе булу турында хыяллана иде. Бу хыял эшкә ашса, аның алдында нинди киң офыклар ачылачак бит. Россиянең төрле почмакларында яшәүче мөселман халыклары, казахлар, башкортлар, сартлар, ягъни үзбәкләр, төрекмәннәр һәммәсе дә аны, Габдрахман хәзрәтне алтынга күмәрләр иде. Хәзрәт үзенең улын Сөләйман Мәхдүмне менә шул мөселман халыкларының юлбашчысы, хөкемдары итеп күрергә теле иде. Күңелдә ташып кайнаган хыял өермәсе хәзрәтне шундук улына җавап хаты язарга утырырга мәҗбүр итте. Хөрмәтле газиз угылымыз Сөләйманга безнең барчамыздан, әтияниеңездән, эне вә сеңелләреңнән дугаи сәлимнәребезне күндердем. Аллаһы Тәгалә сезләрне киләчәктә дә сәламәт кылсын дию дугада каламыз. Үзебезне сорасаңыз, әлхәмдүлилләh, бик сак вә сәламәт торып ятамыз. Садретдин Назиров әфәнде гәрчә суңарып булса да, сезнең мөбарәк мәктүмегезне сәламәт тапшырды. Моннан әвәл юлламыш хатымдан мәгълүмдер инде. Бу тарафларда халык арасында чуалышлар булып алды. Күп әдәмнәрне сак астына алып, бәгъзеләрен катыр сөрмәк хөкем кылдылар. Билахир, милләтемезнең бер кысмы Төркия мәмләкәтенә һиҗрәт кыла башлады. Ушбу хатымны мин шунда китүчеләр илә җибәрәмен. Барып җиткәч, алар шаят сезләргә мондагы әхвалдан һәммәсенә дә бәян кылырлар. Аллаһы Тәгалә яңа җирдә анларны мәрхәмәтеннән ташламасын. Әмма мин үзем мөселманнарның сәгадәт йолдызы сүнүгә таба барадыр дию зан итәм. Орынбурда вакыт Гани бай берлән күрешеп, анларга сезнең мәктүбегездә язылмыш нәрсәләрне укып күрсәткән идем, ул сез язганнарны шаян тәкъдир итте вә үзенең бәгъзе мөлахазаларын сезгә дә күндерүемне үтенде. Ул тәгаен булай диде: Төрки кабиләләренең иң алдынгы кысмы без татарлар булабыз. Безнең зыялыларыбыз арада иң тәрәккыйләредер. Сәүдәгәрләребез иң эшлеклеләредер вә гөләмәбез иң куәтлеседер. Тарих безне иҗтимагый хәрәкәт башына куйды. Әмма без дилбегәне нык тотарга тиешбез. Безнең бурыч Төркстан вә Казах далаларын икътисади яктан үзебезгә буйсындырудыр. Бу эш барып чыкса,
Без кодрәтле милләткә әверелеп, урыслар да безнең иле исәпләшергә мәҗбүр булачактыр, диде. Ул янә булай диде. Монысы шәхсән сиңа карый, угылым. Мин ысулы җәдид мәктәпләрегезгә мөгаллимнәр әзерли торган махсус уку йорты ачарга уйлыйм. Сөләйман әфәндегә языгыз. Мәгәр теләге булса, кайткач, ул ошбу уку йортының мөдире вә мөдәррисе булырга өмид итә аладыр. Әле җаек ярминкәсенә сәфәр кылырга җыенам. Бәһаләр юн булса, анда бер 500 баш куй алып, шунларны кыйммәтрәк бәһәдән монда сатарга уйлыйм. Аның соңында Мәкәрҗә ярминкәсендә сатар өчен чимал да кирәк. Алла боерса, бу эштәге файда аз булмас шикелле. Үткән көз алган бугдайны да әле күптән түгел зур файда берлән саттым. Иртәгә Казанга чыгып китәмен. Анда Коръән вә дугалыклар алырга кирәк. Җаек ярминкәсендә ул китаплар бик яхшы сатыладыр. Монда авылымызда да күчеп китүчеләрдән арзан бәһәгә бәгъзе нәрсәләр сатып алган идем. Терлек туар, мал-мөлкәтне алар бик арзаннан саттылар. Башкалар алгач, мин дә кызыктым. Мин алмасам, барыбер бүтәннәргә сатып җибәрәләр ич. Шаят үземне гөнаһлы эш кылмаганмындыр дию зан итәм. Ярый, хуш, сәламәт булыңыз, углым. Акчаңызны юкка барга сарыф итмәңез, вәләкин үз дәрәҗәңезгә муафиq нәрсәләр булганда кысып та тотмаңыз. Һәммәсен сатып алыңыз. Яна акча кирәксә, сорап язарсыңыз, җибәрермез. Газиз әтиеңез Габдрахман мулла әл-Исхакый. Бу хатны булачак милләт сахибенә Чокырлыдан күчеп килгән бер крестьян агае тапшырды. Сөләйман әфәнде хат өчен рәхмәтләр әйтеп, крестьяннан авылдагы хәлләр, бигрәк тә бунт, аны бастыру һәм шунда катнашучыларны хөкем итү турында җентекләп сорашты. Үз нәүбәтендә Чокырлы крестьяны да Сөләйманнан яңа җирдә урнашу мәсьәләләре буенча киңәш, ярдәм сорады. Бу эш белән мөрәҗәгать итәрдәй берәр түрә-фәлән белән таныштыруны үтенде. Дахилия нәзарәтенә барыгыз. Анда сезгә бөтенесен аңлатып бирерләр, дип кырт кисте Сөләйман. 16 бүлек. Ниндидер шикле кыяфәтле һәм эш кәсепләре билгесез кешеләр иген басуына ябырылган саранча өйрәдәй мөһаҗирләрне төрле яктан сырып алдылар да, әле колакларына пышылдап, әле аулаграк почмакка чакырып алып, аерым-аерым яки һәммәсенә бер юлы берсеннән-берсе гаҗәбрәк киңәш тәкъдимнәре белән бимазалый башладылар. Берәүсе бер катлы тиз ышанучан крестьяннарны мундир һәм фәс белән кызыктырып, аларга Солтан сараенда җиңел генә җылы урын табып бирергә вәгъдә итә. Моның өчен янәсе бер пашаның туган кардәшен бик һәйбәтләп сыйларга гына кирәк. Икенче бер бәйләнчеге карт крестьянны үгетли. Шундый гүзәл кызың була торып, ничек югалмак кирәк безнең илдә? Мин сине менә дигән бер бай сәүдәгәр белән таныштырырмын. Ул синең кызыңа өйләнеп, үзеңне дә өенә алыр. Я әйт, начар тәкъдиммени? Ди. Син монда йорт-җир сатып алыр өчен килгәнсеңдер бит, дип сайрый тагын берсе. Менә шул. Мин сиңа бу эшне бик тиз җайлап бирәм. Тик бераз акча гына кирәк. Таныш бер пашага бүләк алып барсам, юк кына бәһәгә менә дигән йортка хуҗа буласың да куясың. Җигүле атлары, савым сыерлары бар үзенең. 4-нчесе арзан бәһәдән тәмәке плантациясе яки ефәк җеп эрләү фабрикасы сатып алырга мөмкин икәнлеген сөйли. Ниндидер йортлар, кибетләр кирәк икән, рәхим ит, күрсәтеп кайталабыз янәс. Кайбер тиз ышанучан мөһаҗирләр чыннан да күңелләре белән җилкенеп куйгандай булдылар. Әмма күпчелек һәрбер эшкә бик озак уйлаганнан соң гына керешергә күнеккән буларак, ялгыш адым ясаудан сакланып калды. Кара уйлы эшкуарлар мөһаҗирләрне зур кармакка эләктерә алмаслыкларын күреп, кичкенәрәк кармак салырга һәм бу юлга вак-төяк табыш белән канәгатьләнергә мәҗбүр булдылар. Истанбулның бу яхшы ниятле, ярдәмле әдәмнәре арасында мусафирхана хуҗасы Хәмзә хаҗи да бөтерелә иде. Кайберәүләрнең тәмле сүз, үгет тәэсире астында йомшара төшүләрен күреп, һәм шул ук инде кулга төште дип исәпләнгән табышның юкка чыгу ихтималын күз алдына китереп, хаҗи яшен тизлеге белән мөһаҗирләр төркеме эченә атылды да, әле берсен, әле икенчесен читкә чакырып алып,
колакларына пышылдый-пышылдый аларны өркетергә тотынды. «Ышанмагыз сез ул Хода бәндәләренә», – диде ул, кисәтеп. «Бөтен өерләре белән алдакчы әшәкеләр алар. Төпсез шуманга утырып калуыгызны абайлап та өлгермәссез. Минем сүздән киңәштән чыксагыз, ыштансыз калачаксыз. Карагыз аны. Мине монда һәммә кеше белә. Мин хаҗи. Минем бердән бер кәсебем мөселман кардәшләребезгә ярдәм итү, изгелек эшләү. Мин булмасам, аларны монда кызганучы да юк. Алдарга харап итәргә генә торалар». Әйләнә-тирәдә кайнаган бу ыгы-зыгы эчендә ниндидер шикле максат яшеренгән булуын мөһаҗирләр үзләре дә сизенәләр иде. Шуңа күрә алар Хәмзә хаҗиның сүзләренә игътибар белән колак салып, тормышны җайлау мәсьәләсендә ашыгыч адымнар ясамаска һәм хәзергә һәммәсе бер җирдә Хәмзә хаҗи мөсафирханәсендә яшәп торырга карар кылдылар. Ниндидер кәсепкә керешкәнче, аларга әле бераз мондагы тормышка ияләшә, халкы белән аралаша төшәргә кирәк иде. Мусафирханәгә урнашып, күңелләре бераз тынычлангач та, мөһаҗирләр Истанбул белән танышып керергә дип урамга ашыктылар. Саҗидә дә теге вакытны Одессадагыча, өстенә иң һәйбәт киемнәрен киеп, керфекләренә сөрмә тартып, Сафасы белән бергә урамга чыкты. Хәмзә хаҗи мусафирханәсенең аскы катында чәйханә урнашкан иде. Сафа белән Саҗидә иң элек шунда керделәр. Чәйханәнең шакшы пычрак бүлмәсенең урта бер җирендә туктап калдылар да, андагы һәммә нәрсәне кызыксынып тамаша кыла башладылар. Вакыт иртә булганга, монда кеше аз иде әле. Стена буендагы йыртык диванда берәүсе бик тәмләп наргилә суырып утыра. Ул бүлмә уртасында басып торган Саҗидәне күреп алды да, тартуыннан туктап, майлы күзләрен хатынга текәде. «Хәерле иртә, миң сылу гүзәлем». Сафа белән Саҗидә шундук аңа таба борылып карадылар. Башындагы кызыл фәсе астыннан тузгак чәчләре күренеп торган, җыерчык баскан, ябык, сары йөзле, мәхәббәтсез бу кешенең иреннәре мыскыллы көлемсерәп елмая, күзләрендә мәкерле очкыннар уйный иде. Саҗидә җавап бирмәде. Ә Сафа: «Аның исеме Миңсылу түгел», – дип куйды. «Ә ничек соң?» «Саҗидә». «Миңа барыбер. Саҗидә икән Саҗидә булсын. Я эшләр ничек бара? Күптәнме килдегез?» Сафа белән Саҗидә чит-ят кеше белән ничек сүз башларга белмичә дәшми басып тордылар. «Нәрсәдән курыктыгыз?» «Мин тешләмим». «Әйдә якынрак кил, Әхмәтҗан абзый», – диде теге кеше. «Мин Әхмәтҗан түгел». «Кем икәнеңне каян белим ди мин?» «Белмәгәч әйтмиләр аны. Минем үз исемем бар. Сафа мин», – диде Сафа ачуы чыгып һәм ишеккә таба борылды. «Ярар, ачуланма, Сафа дус. Тукта инде, кая алай ашыгасың? Яле булмаса авыл хәлләрен сөйләп җибәр. Нинди яңалыклар бар икән анда?» – диде Фәсле әфәнде һәм диванда үзе яныннан урын күрсәтеп, «Әйдә утыр, сөйләшик», – дип утырырга кыстады. Истанбулның үз кешесе белән әңгәмә корып утыру кызыктыра иде билгеле. Шуңа күрә Сафа карышып тормады, диванга килеп утырды. Үз янәшәсеннән Саҗидәгә дә урын бирде. Саф күңелле, сада табигатьле ирле-хатынлы ике кеше бер нәрсәне дә яшермичә, Мәүлә Колыдагы авыр тормышлары, фетнә-чуалышлар, күченеп китү һәм Истанбулга килү мәшәкатьләре турында иркенләп сөйләргә керештеләр. Кинәт Фәсле әфәнде аларны кырт кына сүздән бүлде дә: «Сөйләшә-сөйләшә карта уйнасак ничек булыр, ә?» – диде. «Әстәгъфирулла, Ходай язмасын. Минем гомеремдә дә кулыма карта алганым юк», – дип җавап бирде Сафа. Ә Саҗидә: «Без монда карта уйнар өчен килмәдек», – дип өстәде. «Ә нәрсә өчен килдегез соң, Миңсылу апакаем?» – дип чытлыкланыбрак сорады Фәсле әфәнде һәм Сафа аша сузылып, кулы белән Саҗидәнең күкрәгенә үрелде. Саҗидә кызарынып-бүртенеп урыныннан сикереп торды. Тәмам каушап калган Сафа ни дияргә дә белмәде. Ә ул арада теге әфәнде аның бүреген бәреп төшерде һәм такыр башын учы белән чәбәкли-чәбәкли такмаклап: «Их, Әхмәтҗан, их, Сафаҗан, карта уйный белмәгәч, Истанбулга нәрсәгә килдең син?» – диде. Бу ачыктан-ачык мыскыллау иде. Сафаны Казанда чакта да шулай мыскыл иткәннәр иде. Ул әле дә хәтерли.
Ниндидер бер малай аның сакалына зырылдавык җибәреп, соңыннан бу зырылдавыкны сакалы ние белән бергә йолкып алырга туры килгән иде. Кая барма гел фәкыйрь кешедән көләләр дип ачынып куйды ул һәм, дорфалыкка сәләтсез кеше буларак, әлеге әфәндегә бер сүз дә әйтмәстән, бүреген алып киде, аннары Саҗидәгә «Киттек!» дип эндәште. Ишектән чыкканда аларга киеме белән татар мөһаҗирләренә охшаган тагын бер кеше очрады. Ул Сафа белән Саҗидәгә текәлеп карап торды да, бераз икеләнебрәк «Исәнмесез?» диде. «Сиңа да исәнлек-саулык телим», дип җавап бирде Сафа коры гына һәм юлын дәвам итәргә теләде. «Күчеп килгән кешеләрме әллә?» диде теге тагын да сүз катып. «Нәкъ үзләре. Истанбулда күптәнме?» «Бүген генә килеп төштек. Ә без инде монда ай буе газап чигәбез. Менә шушы кабакта яшибез. Аннан кайчан китәрбез әле белгән юк. Кая барма һәр җирдә алдашу, мыскыллау, түзәр хәл калмады». Бу кешенең сүзләре, инсафлы төс-кыяфәте Сафа белән Саҗидәне тынычландырып җибәрде. Алар ачылып китеп, аның белән сөйләшә башладылар. Яңа таныш үзенең Хатип исемле булуын һәм монда Иделнең тау ягындагы бер авылдан күчеп килүен әйтте. «Җәмәгатеңме?» – дип сорады ул Сафадан, Саҗидәгә таба кагып. «Әйе». «Ә бала-чагалар ничәү?» «Баласызлар без. Ходай насыйп итмәде». «Булмавы хәерлерәктер дә бәлкем. Монда бала-чагалы кешеләргә бик кыен хәзер». Бала турында сүз чыккач та, Сафа белән Саҗидәнең күз алдына туган авыл һәм Хәтирә килеп басты. Ул мескен бала табарга әзерләнә торгандыр һәм Сафа белән Саҗидәдән яхшы хәбәр көтәдер инде. Хатип яңа иптәшләренең ничектер кинәт кенә моңаеп, сүрелеп калуларын күреп, сүзне тизрәк башкага күчерергә ашыкты. «Сез кая барырга җыенган идегез соң әле? Берәр йомыш белән чыктыгызмы, әллә болай гынамы?» «Болай гына, шәһәр карап керикмәллә дигән идек», – диде Сафа. «Тик карагыз аны, итәкне җыебрак йөрегез», – дип кисәтте Хатип. «Юкса, Ходай язмасын, бәлә-казага эләгеп куюыгыз бар». «Әйе, халык әллә ниндирәк шул монда. Килүгә үк сиздек», – диде Саҗидә әңгәмәгә кушылып. «Аңламассың, явызлыктан шулай эшлиләрме, әллә гадәтләре шундыймы?» «Әйтәсе дә юк, халкы яман», – диде Хатип килешеп. «Миңа калса, урыслар аларга караганда күп яхшы. Монда ялган өстенә ялган, бөтен эш-тормышлары алдауга корылган». «Я Алла», – дип авыр сулап куйды Саҗидә. «Шундый нәрсәләр хәлифә илендә эшләнә бит, бигрәк тә менә шунысы аянычлы. Анысына хәлифәнең катышы юк. Ул дөнья эшләрен бар дип тә белми. Син аңа гүзәл кызларны гына күбрәк бир. Соң нишлибез, кузгалабызмы? Әгәр каршы килмәсәгез, мин дә сезнең белән бара алам. Барыбер эшем юк, вакыт тизрәк үтәр ичмасам». Сафа белән Саҗидә рәхәтләнеп риза булдылар. Алар шулай ишәүләп, үзара тату гына сөйләшә-сөйләшә, тар, кәкре урамнар буйлап шәһәр карап йөрделәр. Әңгәмә күбрәк Сафа белән Хатип арасында куерды. Ә Саҗидә ирләр белән янәшә атлап барса да, сүзгә бик сирәк, берәр нәрсә турында сорарга кирәк булганда гына катнашты. Урамны күзәтеп баруы күңеллерәк иде аңа. Һәм ул игътибарга лаеклы бер генә нәрсәне дә үзенең очлы күз карашыннан читтә калдырмады. Бигрәк тә аны урамда ач этләрнең күп булуы гаҗәпләндерде. Бу этләр өерләре белән урам гизеп йөриләр, яисә капка асларында, ишек төпләрендә йокымсырап яталар иде. Саҗидә бөтен юлны иңләп каршыга таба килгән шундый эт өерләренең берсенә куркынган күз карашын ташлап алды да, «Этләр бик күп икән монда», – дип куйды. «Андый байлык монда буа барлык», – диде Хатип, һәм аяк арасында бөтерелгән бер этне читкә тибеп җибәрде. Ә ике аяклылары тагын да күбрәк. Бераз тын гына барганнан соң Хатип яңадан сүз башлады. «Туган илдә чакта хыялланып йөргән Истанбул түгел бу, Сафа туган. Үз күзең белән күргәч, чын эт абзары булып чыкты бу. Кая гына барма, кем белән генә сөйләшмә, һәр җирдә берәр этенә килеп төртеләсең». «Шулай ук булыр микәнни? Бер генә дә яхшы, күңелегә ятышлы нәрсә юкмыни?» – диде Сафа. «Ә без җүләрләр кешечә яши башларбыз дип, монда килергә атлыгып торабыз тагын». Шул вакыт чат почмагыннан озын, чандыр гәүдәле, аркасында самавар сыман ниндидер түгәрәк савыт аскан сәер бер әдәм атылып чыкты.
Самавыр төбенә озын калай көпшә беркетелгән булып, бу көпшәнең кран куелган икенче очы әлеге кешенең култык астыннан корсагы турысына бөгеп китерелгән иде. Саҗидә куркынган кыяфәттә бер читкә тайпылды. Савыт аскан кеше исә адымын әкренәйтеп, хатынның йөзенә текәлеп карады да, такмак әйткән сыман көйләп: «Һей, су! 9 дәлекни 32 япар сауык су!» дип кычкырып җибәрде. Ягъни: «Һей, су! 9 тишекне 32 итә торган суык су!» Коты алынган Саҗидә шундук «Әстәгъфирулла, тәүбә, тәүбә» ди, як-ягына карап төкеренергә тотынды. Тагын берничә чат тыкрыкны борылгач, алар Истанбулның мәшһүр базарына, Капалы Чаршыга килеп чыктылар. Һәммә шәрык базарлары кебек, бу базарда өстән ябык, каплаулы иде. Анда рәхәт бер салкынлык һәм ярым караңгылык хөкем сөреп, сатучылар һәм алучылар өчен ул бер үк вакытта ачык урамның түзеп булмаслык эссе һавасыннан котылу урыны да булып хезмәт итә иде. Тар урамнарда һәм тыкрыкларда исәпсез-хисапсыз вак кибетләр тезелеп киткән. Һәрбер урам яки тыкрык үзенә бер төрле товар белән сату итә. Базар бер кайчан буш түгел. Каягына карама, һәр җирдә нидер саталар, нидер алалар. Сатулашу, кычкырышу, ызгыш-талаш тавышларыннан һава дер селкенеп тора. Һәммәсе дә берсен-берсе алдарга, төп башына утыртырга тырыша. Дус кешеме ул яки туган кардәш кешеме, алар өчен барыбер. Бары тик алдарга гына булсын. Сату-алу кәсебенең язылмаган кагыйдәсе иде бу. Тәҗрибәлерәк, шомарганрак сатучылар базарда йөрүче халык төркемендә читтән килгән яңа кешене бик тиз күреп алалар. Андый чакта әле генә бер-берсен алдарга дип хәйлә кырып торган сатучылар бергә оешып, әлеге яңа кешене күмәкләшеп эшкәртергә тотыналар. Сафа, Саҗидә һәм Хатип шуларның һәммәсен тамаша кылып, халык төркемен йыра-йыра һаман эчкәре керә бардылар. Ара-тирә аеруча күзгә ташланырлык әйберләр очраганда, алар тукталып калалар. Һәм Хатипның ул әйберләр турындагы аңлатмаларын тыңлыйлар иде. Палас келәм кибетләре рәтенә җиткәч тә, алар бераз тукталып тордылар. Өстенә озын чабулы кара җөббә, киң чалбар, башына кара чуклы кызыл фәс киеп, биленә яшел төстәге ефәк пута ураган кәкре борынлы, елтыр кара күзле бер төрек карты мәгърурана бер кыяфәт белән озын чал сакалын сыйпаштыргалап, ниндидер европалыга товар тәкъдим итеп маташа иде. Ләкин европалы тау-тау иелеп яткан келәмнәрне актарса да, үзенә ошаганны эзләп таба алмады булса кирәк. Күршедәге кибеткә китеп барды. Менә шундый келәмнәрнең берсен болынга җыярга иде дә, өстенә табын әзерләп, рәхәтләнеп ашап утырырга иде, дип куйды Хатип, хәйләле көлемсерәп. Начар булмас иде бит, ә? Моны сатып алыр өчен бер ат бәһәсе җитәр иде микән, диде Сафа, Хатипка сораулы күз карашын юнәлтеп. 2 атыңа өстә бер танаңны да сатсан җитәр бәлкем, дип җавап бирде Хатип. Саҗидә дә келәмнәргә сокланып карап тора иде. Карт төрек моны сизеп алды. Аның күзләрендә шаян очкыннар ялтырап китте. Һәм ул сүз катарга уйлап, Саҗидәгә таба борылды. Ләкин иртәнге күңелсез вакыйганы әле дә булса онытмаган хатын, күзләрен түбән төшереп, бу урыннан тизрәк китәргә ашыкты. Палас келәмнәр рәтеннән соң ефәк тукымалар рәте башланды. Монда кибет тотучы төрекләр һәммәсе дә диярлек яшь, чибәр, купшы киемлеләр иде. Сатып алучыларның да күбесе европача киенгән хатын-кызлардан гыйбарәт. Алар үзләрен бик иркен тоталар. Төрле төстәге нәфис ефәк төргәкләрендә актарынган булып, сөйкемле кибетчеләр белән уен-көлке сөйләшәләр, көязләнәләр, чытлыкланалар. Шунда ук битен күзен куе челтәр астына яшергән төрек хатын-кызлары да күренгәләп китә иде. Бу кадәр капланып, ничек тончыкмыйлар икән алар, дип куйды Саҗидә кызганып. Андый киемне ул мескеннәргә кем уйлап тапты икән? Кем булсын, хәлифәдер инде. Аларга 100 яшереп йөрергә хәлифә кушкан бит, диде Хатип. Ефәкчеләр урамын карап бетергәннән соң, алар ары киттеләр. Менә азык-төлек кибетләре, галантерея сәүдәсе рәте. Менә ювелир товарлары сатыла торган урам тыкрыклар һәм наргилә кибетләре. Һәм ниһаять, Бәзистан, Корал базары. Алтын, көмеш, сөяк сапларына әллә нинди гаҗәеп бизәкләр төшерелгән үткен йөзле корыч кылычлар. Ай урагы төсле
кәкре хәнҗәр ятаганнар, пычаклар, булар һәммәсе дә кеше күзенә күренерлек итеп стеналарга эленгән. Табындагы сый-гышрәт сыман тамаша өстәленә таратып салынган иде. Хатип белән Сафа бу корыч сый-гышрәткә сихерләнгәндәй карап тордылар. Аларның берсе становой билендәге тутык кылычтан кала үз гомерендә бүтән нәрсә күрмәгән булса, икенчесе кулына солдат мылтыгыннан башка бүтән корал тотып карамаган иде. Гомере буе чалгы пычак белән генә эш иткән Саҗидә гомумән дөньяда шундый искитмәле нәрсәләр бардыр дип уйламый да иде. Сафа белән Хатип кайчандыр үз илләрендә чалгы сатып алгандагыча хәнҗәрләрне кулларына алып әйләндерә-әйләндерә сапларындагы нәфис бизәкләрне җентекләп карыйлар һәм кыныларыннан чыгарып кытыршы бармаклары белән аларның үткенме юкмы икәнлекләрен тикшерәләр иде. Тамаша өстәле артында идәндә тартмалардан корал бушатып маташкан кибетче Чиркәс Сафа белән Хатипны тын гына күзәтеп торды да, аларның бер нәрсә дә сатып алырга ниятләре юклыгын сизеп, кинәт өстәл янына атылып килде. Кан баскан күзләрен дәһшәтле акайтып, аптырый калган Сафаның һәм Хатипның кулыннан хәнҗәрләрне тартып алды. Аннары шул хәнҗәрләре белән янап селтәнә-селтәнә аларны читкә куа башлады. Шул ук вакытта ул талыйлар дип дөнья ярып каравыл кычкыра иде. Борчылма, әфәнде, хәнҗәрләрең кирәкми безгә, үзеңә булсын, диде Хатип. Күр инде, ничек дулый бит. Әйтерсең лә без аны таларга килгән, дөнья ярып кычкыра, диде Сафа. Ул арада кибетче Чиркәс бер читтә басып торган Саҗидәне күрде дә ачуы сүрелгәндәй булды. Ләкин Саҗидә ирләрнең майлы күз карашларыннан бүген тәмам гарык булган иде инде. Шуңа күрә ул кибет яныннан тиз генә китәргә ашыкты. Аның артыннан Сафа белән Хатип та иярделәр. Тагын да бераз баргач, ат дирбиясе белән сату итүчеләр рәтенә килеп чыктылар. Мондагы товарлар Сафа белән Хатипка әлегәчә күргән барлык әйберләргә караганда да күңелгә якынрак һәм кызыклырак булып тоелды. Зиннәтле бер иярне күргәч, Сафа тәмам истән калды, хыял диңгезенә чумды. Менә шундый ияргә атланып, сабан туенда ат чабышына барсаң иде, дип уйлады ул эченнән генә. Хатип һәйбәт каеш дирбиягә карап, үзенең авылдан китәсе көнне генә сатып җибәргән сөекле байталын исенә төшерде. Менә бу дирбия минем малкайга чак кына буласы икән дә, Ходай насыйп итмәгән шул, диде ул үзенә үзе көенеч белән. Саҗидә исә менә шушындый дирбияле яхшы атларга утырып, күрше авылга җыенга барсаң, нинди күңелле булыр иде, дип хыялланды. Шул рәвешле уйлана-хыяллана алар ыгы-зыгылы базар урамнары буйлап юлларын дәвам иттеләр. Хатип арада иң тәҗрибәле кеше буларак иптәшләрен һәр төрле бәла-каза, җәбер-золымнардан саклап барырга тырыша иде. Ниһаять, алар Баязит мәчетенә якын гына урнашкан Талчук базарына барып җиттеләр. Талчукларның һәр кайсы шикелле, бу Талчук базары да гаять дәрәҗәдә пычрак, шау-шулы һәм кара кәсепле иде. Монда бөтен нәрсә алдауга, ялганга корылган булып, сатучыларның да монда иң явызлары, иң әшәкеләре, мәкерлеләре җыйналган иде. Аларның һәрберсе диярлек нинди генә юл белән булса да берничә тиен акча табарга тырыша. Берәвенә ул Серкәчи яки Мәхмүд Паша төбәкләрендә урнашкан мусафирханәләрдә яки фәхешханәләрдә төн кунып чыгар өчен, ә икенчесенә үзенең җинси бозыклыкларын канәгатьләндерер өчен кирәк. Менә ниндидер бер грек карты гади ташлы йөзекне бриллиант кашлы йөзек дип сатарга маташа. Икенче бер урында яшь кенә итальян егете шаярта көлә, урланган әйберләр тәкъдим итә. Яки каяндыр бер инглиз агае килеп чыга да, күзеңә туп-туры карап, әкрен генә «Әфьюн бар» дип үтеп китә. Йыртык киемендә дә ничектер пөхтәлек сакланган бер немец һич оялмастан ватык сәгатен үтереп мактый. Аягына чак кына басып торган олы яшьтәге бер француз үзен балалар тәрбиячесе итеп алуларын үтенә. Бер читтәрәк җиргә җәелгән киндер җәймә өстендә кысык күзле Кытай ниндидер фокуслар күрсәтә. Шунда ук кәмит карарга җыелган төркем тирәсендә бер үсмер малай бөтерелә. Кытайның һәммә фокусларын күңелдән белгәнгә, ул инде хәзер тамашачыларның кесәләре белән генә кызыксына башлаган.
Менә таушалган йөзле яшь кенә бер марҗа ир-атны кызыктырмаммы дип ахрысы, ботларын уйната-уйната киләп сарып йөри. Бер төркем төрекләр тәмәке һәм наргилә сатып утыра. Йөзен куе челтәрле кара пәрәнҗә белән каплаган, өстенә яшел чапан кигән бер татар хатыны хуш ис бөркеп торган кайнар пәрәмәчләр сата. Шуннан ерак та түгел иске-мыскы өемнәре күренә. Аяксыз өстәлләр, урындыклар, ватык йозаклы сандыклар, ишекләре каерылган шкафлар, янчелгән иске комганнар, йыртылып сизрәп беткән чалмалар, монда ни теләсәң шул бар. Хәтта берәр ачык авызы алмасмы дип күрәсең, бер үк аякка киешле ике сыңар иске ботинканы бер пар итеп бәйләп саталар. Хатип һәм аның яңа танышлары менә шушы җәһәннәмгә килеп эләккәннәр иде. Алар бәрелә-сугыла, аякларын көчкә өстерәп бардылар. Манара сыман берсе өстенә берсе өеп, башына иске фәсләр кигән бер сатучы халык диңгезен аралы-йыра Сафалар янына үтте дә, манарасы очыннан бер фәсне кулына алып, саф Казан татарлары телендә такылдарга тотынды. Ягез әле, якташлар, фәс алып җибәрегез. Мондый фәсне үлеп эзләсәгез дә таба алмассыз. Киелгән сыналган товар. Акчага мохтаҗ булмасам, валлаһи менә, сатып та тормас идем, үзем кияр идем. Хәлифә илендә фәссез ярамый. Алыгыз, бер дә үкенмәссез. Өйгә ашыгам, бәясен күп сорамыйм. Каяле, бисмиллаһир-рахманир-рахим дип, ул Сафаның бүреге белән кәләпүшен салдырып алды да, алар урынына фәсне кигертеп куйды. Я, төрек пашасыннан кай җирең ким? Әйдә тизрәк алып кал, юкса киредә уйлавым бар. Чыннан да, алыйк, Сафа, диде Саҗидә, сатучының сүзен куәтләп. Иртәме соңмы барыбер фәс алырга туры киләчәк бит. Үзеңә дә бик килешеп тора. Риза бул, Сафа дус, диде Хатип та. Хакыннан килешсәк, минем дә алырга исәп юк түгел. Шалкан бәясе инде. Бер фәскә нибарысы 25 куруш сырыйм. Кибеткә барсагыз, анда 90 куруштан да арзанга таба алмаячаксыз. Товары нинди бит, күз явын алырлык. Әйдә, саранланмагыз. Шул рәвешчә бер яктан Сафа белән Хатип, икенче яктан үткен телле сатучы арасында сатулашу башланды. Ахырда һәр ике якта төрек акчасы белән 10 куруштан килешеп, ниндидер ат сатучы һәм алучы кешеләрдәй кулны кулга сугыштылар да эшне тәмам кылдылар. Хатип белән Сафага билгеле төрек акчасы урынына рус акчасы белән түләргә туры килде. Аннары алар фәсләрне башларына киеп китеп бармакчы булдылар. Ләкин шул вакыт ниндидер әрмән аларның юлларына аркылы төште. Күрәм, сез фәсләр алгансыз бугай. Димәк, бүрекләрнең кирәге юк. Сатыгыз миңа, диде ул. Фәс сатучыга мондый эшләр бик ошый иде булса кирәк. Ул шундук тылмач булырга ризалыгын белдерде. Бүрекләр өчен сатулашу иске фәсләр өчен сатулашуга караганда шактый озаккарак сузылды. Ниһаять, кызу бәхәс таркалашулар нәтиҗәсендә Сафа белән Хатип үзләренең бүрек һәм түбәтәйләрен 2 куруштан, ягъни фәс бәясе белән чагыштырганда бик күпкә арзанрак бәядән әрмәнгә биреп калдырдылар. Бу үзенә күрә 2 бүрек белән 2 түбәтәйне өстәмә хак түләп, 2 иске фәскә алыштыру сымагырак бер кәмит нәрсә булды. Базардагы халык быткасында тагын бераз вакыт бәрелеп-сугылып йөргәннән соң, безнең дуслар ниһаять киңрәк, кешесезрәк бер урамга килеп чыктылар. Әйдәгез, мин сезне бер җиргә алып барам, диде кинәт Хатип үзенең юлдашларына. Кая, нинди җиргә? Дип сорады Сафа. Күчеп килүчеләрне бушлай ашата торган шундый бер урын бар икән монда. Гыймарәт дип атала бугай. Безнекеләрдән шактый кеше шунда ашарга барып йөри. Сафа сораулы күз карашын Саҗидәгә таба юнәлтте. Тегесе сөйкемлегенә елмаеп, фәс кигәч тагын да чибәррәк, мәхәббәтрәк булып тоелган иренә бераз вакыт сокланып карап торды да, әйдә, киттек пашам, диде. Ничектер ирексез рәвештә тел очыннан ычкынган бу сүз Саҗидәнең үзенә дә бик ошады. Һәм моннан соң ул Сафага һәр вакыт шулай паша дип дәшәргә карар итте.
Монда яңа җирдә, үз иреңә, авылдагыча дәшеп булмый бит инде, дип уйлады ул. Ишетәсеңме, Сафа, ул сиңа ничек олылап эндәшә, диде Хатип шаяртып. Башыңа фәс киюгә үк пашага әверелдең. Минем хатым мондый мактау сүзен гомерендә дә уйлап таба алмас иде. Саҗидә уялып кына елмаеп куйды. Шулай шаярта көлә, алар юлларын дәвам иттеләр. Кинәт каяндыр полицейский калкып чыкты. Сез мөселманнармы? Дип сорады ул юлга аркылы төшеп. Evet, әйе, диде Хатип горур төстә. Истанбулда яшәгән бер ай вакыт эчендә ул нибары шул бер сүзне генә отып алган иде. Бу хатын да сезнең беләнме? Диде тагын полицейский, Саҗидәгә таба төртеп күрсәтеп. Evet. Ул да мөселманмы? Evet. Алайса, рәхим итеп, минем арттан барыгыз. Татарлар үзләрен һичбер нәрсәдә гаепле сизмәгәнлектән, башта тарткалашыбрак торганнар иде. Ләкин әйләнә-тирәдә халык төркеме һәм бүтән полицейскийлар җыела башлагач, куркына калып, күндәм төстә әлеге полицейский артыннан атларга мәҗбүр булдылар. Полиция мәркәзендә ниндидер бер чиновник бик кырыс һәм ачулы тавыш белән аларны битәрләргә тотынды. Татарлар аның сөйләгәннәрен аңламаганлыктан бер сүздә дәшмичә аптырап басып тордылар. Ниһаять, каяндыр үз ирекле тәрҗемәче Тылмач табылып, ул татарларга мәсьәләне төшендереп аңлатып бирде. Безнең мәмләкәт кануннары мөслимәләргә урамда ачык йөз белән йөрергә кушмыйдыр. Белгән булсак соң, белмәдек бит, агайны. Без бит читтән килгән кешеләр, мондагы тәртипләрне белмибез. Мөслим булган һәр адәм халифә яки шәригать боерган әмерләрне истә тотарга тиешледер. Бу мәсьәләләрдә һичбер хәбәр хәтерләре булмаган мөһаҗирләр ни әйтергә белмичә оялып, башларын түбән иделәр. Каян килдегез? Казан губернасыннан. Язуларыгыз бармы? Күрсәтегез әле. Сафа каушаган бер хәлдә куенына тыгылып, үзе һәм Саҗидәсе исеменә бирелгән паспортларны ашыгып чыгарды. Паспортларда ике башлы каракыш сурәтләрен күргәч, әлеге чиновник кинәт үзгәреп китте. Аның әвәлге кырыслыгы сүрелеп, йөзендә ялагайлану сыман бер чырай пәйда булды. Аннары ул дусларча елмаеп, паспортларны әле һаманда ни булганын аңламый аптырап басып торган Сафага кире бирде. Хәлбуки чиновникның үз-үзен тотышы бик җиңел аңлашыла иде. Төрек полициясе тарафыннан чит мәмләкәт кешесенә кичтики генә гаделсезлек эшләү, җәбер кылуда гадәттә бу мәмләкәт белән Төркия арасындагы мөнәсәбәтләрдә шактый зур низаклар тууга сәбәп була. Ә моңа юл куйган кичкенә чиновниклар өчен исә бу бөтенләй күңелсез нәтиҗә белән тәмамлана. Шуңа күрә дә чиновниклар чит мәмләкәт кешеләренә карата бер төрле, ә үз ил кешеләренә карата икенче төрле мөгамәләдә булырга тырышалар иде. Шулай итеп, Сафа чит илдән килгән кеше булу аркасында гына бәләгә тарымый калды. Шулай да чыгып китәр алдыннан чиновник аны янә бер кисәтте. Шундый хәлләр бүтән кабатланмасын дисәң, моннан ары җәмәгатеңне урамга чадрасы чыгарып йөртмә. Яки һич югы аны Европача киендерә торган бул, диде. Бу күңелсез вакыйга Сафа белән Саҗидәгә шундый тәэсир итте ки, юлны дәвам итәргә аларның бер нинди теләкләре калмады. Алар өйгә кайту ягына борылдылар, ә Хатип саубуллашып гыймарәткә таба китеп барды. Мусафирханәдә Сафа белән Саҗидәне авылдашлары каршы алды. Алар бераз элегрәк кайтып, хәлифә Солтан каласыннан алган тәэсирләре турында фикер алышып утыралар иде. Һәммәсенең дә тәэсирләре шәптән түгел икән. Берәүләре таланып, кесәләрен кистереп кайткан, икенчеләренә яраксыз, бозык товар тоттырып җибәргәннәр, өченчеләре Сафа белән Саҗидә шикелле полиция мәркәзенә эләккәннәр иде. Ул арада кич якынлашып, дәүләт оешмаларында эш тәмамланыр вакыт та җитте. Чиновниклар өйгә кайтыр алдыннан дус ишләр арасында берәр чәшкә хуш исле кофе эчеп чыгу яки иркенләп наргилә суырып утырырга дип төркемнәре белән каһвәханәләргә агыла башладылар. Мусафирханәнең аскы катындагы каһвәханәдә дә уен-көлке тавышлары торган саен көчәя бара иде. Шул вакыт кемдер боерык биргәндәгедәй тәләпчән тавыш белән: «Аташ!» ягъни
утлы күмер дип кычкырды. Төрекләр тәмәке тартырга бик һәвәс халык булса да, үзләре белән бер кайчанда ут шырпы йөртмиләр иде. Каһвәханә хуҗасы Хәмзә хаҗи түрге бүлмәләрнең берсендә ниндидер эш белән мәшгуль иде. Шунлыктан ул ут сораучы чиновникның тавышын ишетмәде. «Хей, аташ!» – диде теге тагын, тавышын күтәрә төшеп. Каһвәханәдәге бүтән кешеләр дә аның таләбен куәтләштеләр. «Аташ! Аташ!» Шуннан соң чиновникларның берсе каһвәханәдә әле күптән түгел генә эшли башлаган бер татар мөхаҗиренең малаен үз янына чакырып алды да: «Эй, чужак, аташ китер!» – диде. Малай шундук Хәмзә хаҗи катына йөгерде. «Әфәнде, әтәч сорыйлар». «Эх, син тиле! Я үзең уйлап кара инде. Әтәч аларга нигә кирәк булсын икән? Ут кирәк аларга, ут!» Хәмзә хаҗи үзенең эш бүлмәсеннән җәһәт кенә чыкты да, мангалдан утлы күмер алып һәм авыз эченнән генә мыгыр-мыгыр дугасын укынып, кунакларның сүнгән наргиләләрен кабызды. Үз илендә чакта тәмәке тартучыларны кәфирләр дип сүгеп йөргән кеше булуына карамастан, монда ул кемнең өендә, шуның көендә дигән кагыйдәгә таянып эш йөртергә гадәтләнгән иде. Бераздан инде бөтен каһвәханә эче төтен белән тулып, тирә-якта төшкелтем татлы бер ис таралды. Мәхмүд Галәү. Мөхаҗирләр. Унҗиденче бүлек. Мөхаҗирләр өзлексез агылып килә тордылар. Әйтерсең лә аларның ахыры соңы булмас кебек иде. Кавказлылар һәм Кырым татарлары артыннан Себер, Урал, Идел буе татарлары килеп төште. Буларга Балканны, Урта диңгез утрауларын һәм Гарәбстанны ташлап киткән исәпсез-хисапсыз төрек качаклары килеп кушылды. Эшлексез һәм әкрен кыймылдаучан төрек хөкүмәте тамам аптырашта калган иде. Акча юк, качакларны урнаштыру өчен алдан бернинди чара күрелмәгән. Бу мәсьәлә белән чын-чынлап кызыксынучы кеше булмаганлыктан, җәмәгатьчелек ярдәменә дә өмет итәргә ышаныч юк иде. Төркиянең пайтахтында хәл гаять кискен бер төс алды. Дахилия нәзарәтенә шул тирәдәге барлык урам, тыкрыкларны буып, көн саен күп меңләгән мөхаҗирләр агыла иде. Нәзарәтнең эре чиновниклары бәләдән баш-аяк дип ахры бу кешеләрне кая булса да урнаштыру турында кайгырту түгел, аларны бөтенләй күрмәмешкә салыштылар. Чиновникларда элек-электән каннарына сеңгән комсыз гадәтләре буенча ярым хәерче ул мискеннәрне кайда туры килсә шунда алдап, алар хисабына файда табыш эшләп калу турында гына уйладылар. Буларга тагын гомуми табыштан үз өлешләрен дәгъвалап, Истанбулның төрле шикле адәмнәре, Галата һәм базар караклары өстәлде. Полиция исә кесәләрендә чит ил паспортлары йөрткән мөхаҗирләр белән гомумән бәйләнешкә кермәүне артыграк күрде. Гади халык сәләмә киемле мөхаҗирләрне кызганса да, ничектер куркып, шикләнеп, алардан ераграк булырга тырышты. Шулай итеп, мөхаҗирләр чит ят бу илдә үз тормышларын кору, җайлауны тулысынча үз көчләре, үз белдекләре белән хәл итәргә мәҗбүр булдылар. Ләкин алар нәрсә эшли алалар иде соң? Иртә таңнан караңгы кичкәчә Дахилия нәзарәтенең ишеге төбендә
яисә коридорларында тилмереп басып торсалар да, аларның кызганыч язмышын беркем дә аңларга теләмәде. Киресенчә, читтән килгән килмешәккә санап, аларны һәрберсе читкә кагарга, бина эченнән кире урамга куып чыгарга гына омтылды. Шуннан соң алар баскыч басмаларына, тротуар кырыйларына яисә Топкапы сарайының ташландык зур бакчасына кереп, чирәм өстенә җыелышып утыралар да, кеше ишетмәсен дигәндәй куркып, пышылдап кына, үзләренә даими торыр урын һәм эш, хезмәт табу турында үзара кайгырышырга тотыналар иде. Шундый билгесезлек эчендә көн артыннан көн узды. Ә качаклар һаман килә, күбәя бардылар. Әгәр гел шулай килә торсалар, озакламый ниндидер төзәлгесез бәлә-каза туачагы көн кебек ачык иде. Шул сәбәпле хөкүмәт әһелләре ахыр чиктә Хәйәте Мөхаҗирия исемле бер комиссия төзергә мәҗбүр булдылар. Бу комиссия үзенең беренче эше итеп яңа күчеп килүчеләрне Истанбулга кертмәү турында махсус карар чыгарды. Яңа килгәннәрнең һәммәсен төрек пароходларына күчереп утыртып, Анадолу ярына чыгарга тотындылар. Сахра кебек буш, ташлы бу яр буе озакламый чит ил качаклары өчен үзенә күрә бер тәмугка әверелде. Бер нинди ярдәмсез, үз ирекләренә калдырылган ул кешеләр тиздән ачыга башлады. Арада үлүчеләре һәм хәбәрсез югалучылары да булды. Мәүлә Колы крестьяннары бу мәсьәләдә бер кадәр бәхетлерәк булдылар. Алар изге хәлифә туфрагына элегрәк, әлеге Хәйәте Мөхаҗирия карары чыкканчыга кадәр бер көн алдан аяк басканнар иде. Башка барлык мөхаҗирләр шикелле, Мәүлә Колы крестьяннары да Ходайның һәр якты көнен Дахилия нәзарәтендә яки Хәйәте Мөхаҗириядә йөреп уздырдылар. Хатын-кызлар гына урамга ачык йөз белән чыгуның нинди күңелсезлекләр китерүен инде бер тапкыр татыганлыктан, күбрәк өйдә, мусафирханәдә ялгыз утырырга мәҗбүр булдылар. Туган илдә чакта чагыштырмача ирекле булган һәм ирләр белән бергә дөнья камытын тартырга гадәтләнгән татар хатын-кызлары бу ябылып утыруны бигрәк тә кыен кичерәләр иде. Кешеләр белән аралашучан, эшчән Саҗидә тоткынлыкны аеруча авыр кабул итте. Ул күңеленнән үзе өчен генә түгел, башка барлык хатын-кызлар өчен дә газапланды. Моңа каршы көрәшә алмавы өчен үзен үзе битәрләде. Әйе, аның алдында какшамас биек стена сыман, шәригать кануннары белән мәңгегә тасдык ителеп, Шәйхелислам һәм Солтан боерыклары белән кабат ныгытылган котылгысыз йола калкып тора иде шул. Бу йолага буйсынырга кирәк иде. Һәм Саҗидә аңа буйсынырга мәҗбүр булды да. Мәүлә Колы крестьяннары, кымсыз ришвәтче чиновниклардан шикләнеп, рус паспортларын тапшырырга ашыкмадылар. Хәмзә Хаҗидан киңәш сорагач, ул да шул ук фикерне яклады. «Карагыз аны, паспортларыгызны әлүк бирә күрмәгез», – диде ул. «Шушы көннәрдә генә безнең кан кардәшебездән берәү Хәйәткә хезмәткә керде. Бөтен эшне әнә шул кеше аша йөртербез». Чыннан да, бу мәсьәләдә Мәүлә Колыларга җай туры килде. Рус паспортлары аларны кымсыз төрек полициясе җәберләвеннән саклап калса, күптән түгел генә Хәйәттә эшли башлаган бер татар мөхаҗире Пеләш Кадир ярдәмендә алар үзләренең рус паспортларын төрекнекенә алыштырып, Анадолуда урнашу хокукы бирә торган рәсми кагаз алуга ирештеләр. Дөрес, моның өчен аларга шактый зур ришвәт бирергә туры килде килүен. Пеләш Кадирның бала чагы һәм яшьлек еллары Оренбурда узган иде. Аның әтисе Шәрифҗан агай заманының бай гына бер сәүдәгәре булган. Мәдрәсәне тәмамлап, махсус укытучы булышлыгы белән рус телен һәм исәп-хисап гыйлемен ярыйсы гына үзләштергәч, Кадир үз әтисе кибетенә эшкә урнаша. Акча кассасының янәшәдә генә булуы киң күңелле егеткә рәхәтләнеп, үз дигәненчә яшәргә мөмкинлек бирә. Аның мутлыгы, гыйш-гыйшрәт маҗаралары бөтен шәһәр халкына билгеле булды. Атасының малын ул уңга-сулга туздыра, ләкин моны шул хәтле оста эшли ки, байтак вакытка кадәр өйдәгеләр бу турыда бер нәрсә дә белми киләләр. Ә приказчиклар белсәләр дә, хуҗа каршында үз гөнаһлары фаш ителүдән куркып, авыз ачарга батырчылык итмиләр. Ләкин без капчыкта ятмый диләр бит.
Бер заманны карт сәүдәгәргә дә кассадан акча югалуы билгеле була. Тикшерә торгач, гаепле кешесе дә табыла. Ул Кадир булып чыга. Шуннан соң Шәрифҗан карт тәмам бусарынып, үз улын өеннән сөрә. Шулай итеп, моңарчы гел иркен, мул тормышта яшәргә гадәтләнгән Кадир кинәт урам уртасында бер тиен акчасыз торып кала. Бу хәл аны типтерү, күңел ачулардан туктарга һәм үзенең мөшкел язмышы турында ныклап уйланырга мәҗбүр итә. Ата кешедән ярдәм көтеп булмый. Шулай ук элеккеге дус-ишләре арасында акчасыз каңгырап йөрүнең дә кызыгы юк. Җитмәсә, көзен аны солдатка алып китүләре ихтимал икән. Монда ниндидер кискен бер адым ясарга кирәк була. Һәм Кадир ул кискен адымны ясый. Ул Истанбулга китеп бара. Истанбулда кара кәсеп белән көн күрүче эшкуарлар, авантюристлар, казна акчасын әрәм-шәрәм итеп, бер урыннан икенче урынга качып йөрүче һәм 40 мәртәбә караклыкта тотылып та, яңадан иреккә чыккан җинаятьчеләр арасында ул үзенә чын дуслар таба. Ул шөһрәт юлыннан бик тиз югарыга үрмәли. Тапкырлыгы, зирәклеге, файдасы тиярдәй һәрбер эштә тәвәккәллек күрсәтә. Һәм гадәттән тыш бер осталык белән күз буй белү аркасында ул тиз арада үзенә дан яулап өлгерә. Нинди генә эшләргә тотынып карамый ул. Төрек законнарын үзенчә аңлатып, хөкем йортларында юрист буларак чыгышлар ясый. Россиядән Истанбулга килүче татарларга киңәшче, арадашчы булып хезмәт итә. Хәтта эре шулерлар компаниясе белән бәйләнешкә кереп, аларның карта уенындагы кара эшләренә катнашудан да чирканмый. Үзенең әйтүенә караганда, ул Шәйх Җамалетдин һәм Мөхәммәд Габдух шикелле атаклы кешеләр белән аралаша имеш. Һәркем аны гыйлем иясе, акыллы кеше дип саный һәм шуның өчен аны ихтирам итә. Дөрестән дә, сүз нинди мәсьәләгә генә кагылмасын, дин мәсьәләсенәме, икътисади тормыш, тарих яки хәзерге заманның берәр фәнни ачышы мәсьәләсенәме, барыбер ул буларның һәммәсе турында да бик укымышлы кыяфәттә сүз алып бара белә һәм үзенең фикерен әйтә ала иде. Шуның өстенә Кадир телләрне яхшы белүе белән дә данлыклы иде. Ул рус телендә иркен сөйләшә, аз-маз французча һәм грекча сукалый, төрекчәне инде су кебек эчә иде. Менә бу соңгысы аны хәятка китерде дә инде. Төрек чиновниклары татарча аңламаганлыктан, татар мөхаҗирләре үз нәүбәтләрендә төрекчәне начар белгәнлектән, хәят эшендә зур кыенлыклар, мәшәкатьләр чыга тора иде. Һәм тәрҗимәче яллау мәсьәләсе көн тәртибенә куелгач, хәяттәге күпчелек әгъзалар бердәй рәвештә Пеләш Кадир кандидатурасына тукталганнар иде. Тукталдылар дигәннән, бу очраклы гына бер тукталу булмады. Моның үзенә күрә яшерен бер сере дә бар иде. Эш шунда ки, хәят әгъзалары башка барлык төрек чиновниклары шикелле үк хезмәтләре өчен махсус түләү алып эшләмиләр иде. Дәүләт хәзинәсе акча сорап җибәрелгән язуларга һәрвакыт акча юк дип кенә җавап кайтара иде. Шуңа күрә чиновниклар ассигновкаларны очсыз гына бәягә рибачыларга, ростовщикларга шудырып, үзләре акчаны ата-бабаларының сыналган ысулы, ришвәтчелек юлы белән табарга күнеккәннәр иде. Россиядән дулкын-дулкын булып татар крестьяннары агыла башлап, хәяткә тәрҗимәче яллау кирәк булгач, чиновникларның күзе иң элек Пеләш Кадирга төште билгеле. Кадир алар өчен якын таныш кына түгел, бәлки бөтенләй үз кеше иде. Аның ярдәмендә алар ерак илдән килгән һәм кая барырга белми тәмам аптырап йөргән татар крестьяннарын рәхәтләнеп алдый алачаклар иде. Кадир үзенең яңа кәсебенә дәртләнеп кереште. Иң элек ул күчеп килүчеләр тукталган мусафирханәләр буенча йөреп, аларның хуҗалары белән бергәләп эш кылу юлларын сөйләште. Шуннан соң бер катлы крестьяннардан алар кесәсенә әкренләп ришвәт акчалары агыла башлады. Бер көнне Хәмзә хаҗи мусафирлар урнашкан бүлмәгә таза гәүдәле, як-якка тырпаеп торган чым кара мыеклы, ак йөзле бер кунакны алып керде. Өр-яңа фәс, һәйбәт пыстаудан тегелгән фрак, ап-ак жилетының кесәсеннән асылынып торган алтын сәгать чылбыры һәм баш әйләндерерлек дәрәҗәдә куәтле хушбу исе, булар һәммәсе дә кунакның зур кеше икәнлеген күрсәтеп тора иде. Хәмзә хаҗи аны Кадир әфәнде дип таныштырды да,
аның белән хәзер үк сөйләшергә, киңәшергә тәкъдим итеп, үзе тиз генә бүлмәдән чыгып китте. Татарлар көтелмәгән бу зур шатлыктан кунакны кочаклап алырдай булдылар. Ниһаять, алар алдында ышаныч баглардай зур түрә басып тора. Аның белән хәзер барысы турында киңәш табыш итәргә, аңа эчтә җыелып килгән зарларны сөйләргә мөмкин булыр. Чыннан да, Кадыр крестьяннарның зарларын түрәләргә хас тантаналар эре кыяфәт белән тыңлады. Җавап бирергә ашыкмады, бераз вакыт дәшмичә уйланып басып торды. Аннары, мыек очларын бөтереп, эре генә: «Яхшы, бу эшне җайларбыз», – диде. «Тиз булырмы, әфәнде?» «Тиз». Крестьяннар үз колакларына үзләре ышанмыйча, Кадирның симез, шома йөзенә шигәеп карап куйдылар. Коры гына әйтелгән бу җавап сүзендә ниндидер яшерен бер сер, мәкер бар шикелле тоелды. Әйтерсең лә Кадир крестьяннарга барысын да сөйләргә теләми иде. Әгәр монысы да алдакчы булып чыкса, дип уйладылар алар. Кемдер түзмәде. «Ә җир бирерләрме?» – дип сорап куйды. «Бирерләр. Яхшы җирме?» «Анысы инде сезнең үзегездән тора», – диде Кадир кулларын җәеп. Бу хәрәкәте белән ул гүя җир ошамаса, мин гаепле түгел дигәнне аңлатты. Әгәр акыл белән эш кылсагыз, сезгә бирелгән җирдә каккан коры казык та тамыр җибәреп үсеп китәр. Ә инде эшегез акылсыз булса, үзегезгә бирелгән җирне хәтта очлы тимер белән дә чыкый алмассыз. Крестьяннар җанланып гөрләшеп алдылар. «Якташларың бит без, тырышып кара инде, әфәнде!» «Без сине буш итмәбез, шикләнмә!» Кадирның сүлпән йөзе кинәт яктырып китте. Күзләрендә серле очкыннар җемелдәде. «Баштук шулай диләр аны, туганнар», – диде ул. «Юкса үзегез беләсез, 40 кашык авыз йырта. Без дә әдәм баласы бит. Һәр кайсыбызның дөньяда кешедәй яшисе килә. Безнең монда чәчүлек җирләребез юк бит. Ничек көн күрмәк кирәк?» Озын сүзнең кыскасы, яшерен батырын түгел, әйдәгез, ачыктан-ачык сөйләшик. Җан башына 50 көмеш бирсәгез, сезнең өчен иң яхшы җир табып, 1-2 көн эчендә бөтен эшне уңай якка хәл итеп тә куям. Бер атнадан рәхәтләнеп үз җирегездә хуҗалык итеп ятарсыз. Ришвәтсез бернигә ирешеп булмаслыгын инде күп тапкырлар үз җилкәләрендә татып белсәләр дә, крестьяннарга Кадир куйган бәя бик кыйммәт тоелды. Алар кайчандыр мал-туарларын сатулашкандагыча, бу юлы да кулга-кул сугышып сатулашырга тотындылар. Бүлмәгә кире әйләнеп кергән Хәмзә исә аларга арадашлык итте. Ниһаять, җан башына 16 куруш акча, ягъни 1 сум 60 тиен исәбеннән килешү ясалды. Бу суммадан бер тәңкәсе хаят чиновниклары файдасына, 60 тиене Кадир белән Хәмзә хаҗига бүлеп бирелергә тиеш иде. Кадир биреләсе акчаның бер өлешен хәзер үк җыеп алып, 2-3 көн эчендә бөтен эшне уңай якка хәл итәргә дигән вәгъдәсен тагын бер мәртәбә кабатлады да ашыгып чыгып китте. Икенче көнне хатип белән очрашкач, Сафа аңа үзләрендәге шатлыклы үзгәрешләр турында сөйләп бирде. Истанбулдан тиз генә котыла алуына инде һичбер өмете ышанычы калмаган хатипны бу хәбәр ничектер күңелсезләндереп җибәргәндәй булды. Ул үкенеч белән көрсенеп куйды. «Әле вакыт бар. Әгәр теләсәң, мин авылдашларым белән сөйләшәм. Сине дә үзебез белән алырбыз», – диде Сафа. Хатип Сафаның тәкъдименә шатланып риза булды. Сафаның авылдашлары хатипны үз араларына алуга каршы килмәделәр. Эш тик Кадирның риза булу-булмавында гына тора иде. Шуңа күрә аны яңадан эзләп табарга туры килде. Хәлне аңлаткач, Кадир хатипка: «Ярар, җайларбыз. Бир паспортыңны», – диде. «Пашпортларны без килгәч үк тапшырып куйган идек шул», – дип җавап бирде хатип курка калып. «1 айдан бирле инде алар сездә яталар». «Алайса эш барып чыкмастыр», – диде Кадир кулын селкеп. «Анда тапшыр
Мәхмүд Галәү. Мөхаҗирләр. Ун сигезенче бүлек. Җәйнең сулыш юлларын капларлык эссе бер көнендә мөхаҗирләр төялгән поезд Иске шәһәр вокзалына килеп туктады. Кешеләр йөк, төенчекләрне вагоннардан бушаттылар да, кая барырга белмичә, төшкән урыннарында як-якка каранып басып тора башладылар. Йөзләрдән шабырдап тир ага, авыз эчләре тәмам кипшереп, иреннәр җил эсседән ярылып беткәннәр иде. Бераздан алар янына станция жандармы килде һәм төрекчәләп нидер сорап куйды. Аңа һәйәте мөхаҗирия тарафыннан бирелгән документларны күрсәттеләр. Язу танымаган жандарм кагазьләрне кулында әйләндергәләп торды да яңадан нидер сорады. Мөхаҗирләр берни аңламыйча басып тора бирделәр. Шуннан соң жандарм якында гына урнашкан кичкенә бер кибетнең хуҗасын чакырып алды да аның кулына әлеге язуларны тоттырды. Тегесе язуларны укып чыгып нидер әйткәч, жандарм янә мөхаҗирләргә таба борылды һәм кызып нәрсәдер төшендерергә кереште. Әмма мөхаҗирләр аның сүзләрен бу юлы да аңламады. Ниһаять, кибет хуҗасы төрекчә һәм татарча сүзләрне бутый-сатый, жандарм әйткәннәрнең мәгънәсен ничек кирәк алай төшендереп бирде. Бу кагытларны Санҗак Мутассарифия вермәк лазым. Соңра ул сезә ай җирне күстәрер, диде ул кулларын булгап. Ягъни, бу кагазларны Санҗак Мутассарифына бирергә кирәк. Шуннан соң ул сезгә тиешле җирне күрсәтер. Кибет хуҗасы Кырым татары булып, аның белән әңгәмә күбесенчә әнә шулай кул хәрәкәтләре, ишарәләр ярдәмендә барды. Шул рәвешчә сөйләшә аңлаша торгач, мөхаҗирләр Санҗак Мутассарифының Россиядагы өяз исправнигы сымаграк бер түрә булуын белделәр. Аннан янә жандарм сөйли башлады. Платформаны йөк төенчекләрдән бушатырга кирәк икән. Крестьяннар үзләренең әйберләрен алып, вокзал мәйданына таба атладылар. Алар артыннан жандарм тагын нәрсәдер ачуланып кычкырды. Кырым татары аңлатып бирде. Истанбулдагы шикелле монда да хатын-кызларга ачык йөз белән урамда күренергә ярамый икән. Вокзалдан ерак түгел бер грек мусафирханәсе урнашкан иде. Кибетче мөхаҗирләрне шунда алып китте. Балчыктан салынган чүлмәк түбәле кичкенә генә бу йортта мусафирларның һәммәсенә дә урын җитәрлек түгел иде. Шуңа күрә бина эчендә балалы хатыннар белән авырулар гына калдырылды, ә башкалар мусафирхана ишегалдындагы бер сарайга, кайчандыр ишәк абзары булып хезмәт иткән камыш түбәле лапаска урнаштылар. Кайберәүләр исә бөтенләй ачык һавада, ишегалдында торып калды. Озак та үтми, Мәүлә кылы крестьяннары туктаган мусафирхана бинасы янына халык төркеме җыела башлады. Бу төркемдә сабыр кыяфәтле төрек агайлары да, кулларын былгый-былгый ни турындадыр бәхәсләшүче җитез хәрәкәтле греклар да, ябыклыктан кабыргалары, калак сөякләре тырпаеп торган бөтенләй шәрә бала-чага да, олысыннан кечесеннән һәммәсе дә бар иде. Шуграк малайлар кәмит күргәндәй шавылашалар, көлешәләр, юлчыларга таш аталар һәм үтеп-сүтеп йөргәндә татар хатын-кызларының чәч тылымнарыннан тарткалап узалар иде. Юл килеп арыган, әлсерәгән крестьяннар буларның һичберсенә игътибар итмәскә тырышты. Алар бары бер генә нәрсәне, бу мәшәкатьләрдән котылып, тизрәк үз җирләренә барып җитүне генә телиләр иде. Шуңа күрә дә ирләр бераз тамак ялгап алгач та урыннарыннан кузгалып, Мутассариф идарәсен эзләргә дип яңадан урамга чыгып киттеләр. Шәһәр кичкенә, халкы аз, хәрәкәт бөтенләй юк диярлек дәрәҗәдә иде. Ара-тирә генә берәр кәкре тар урамда яки тыкрыкта ишәген салмак кына атлатып баручы төрек агае очрап куя. Ишәкнең аркасына гадәттә түбәләмә яшелчә тутырып, 2 кәрзин асылган була. Бернинди кибет, чәч тараш, пылау яки су сатучылар күренми.
Ниндидер келәт-склад сымак корылма янында берәү, күрәсен каравылчы мылтыгын стенага сөяп куйган да, җиргә чүгәләп утырган килеш бик тәмләп пылау ашый. Мөһаҗирләр туктап, аңардан Мөтәссариф идарәсенең кайда урнашуын сорадылар. Каравылчы ашавын өзмичә генә мыгыр-мыгыр нидер әйтте дә, кулы белән бер читкә төртеп күрсәтте. Крестьяннар ул күрсәткән якка борылып карадылар. Якында гына урамның тәбәнәк йортлары артында биек бер бина калкып тора иде. Мөһаҗирләр шунда таба атладылар. Бу чыннан да Мөтәссариф идарәсе урнашкан йорт булып чыкты. Аның ишегенә матурлап язылган калай такта кадакланган иде. Артык иртә булгангадырмы, Мөтәссариф үзе әле килмәгән иде. Аның урынына мөһаҗирләрне сәркатип вазифасын үтәүче бер карт төрек кабул итте. Ул йомышчыларның язу кагазьләрен укыштыргалап чыкты да, аларга таба җентекле күз карашы ташлап алгач, коры гына: «Бей әфәнди мәшгуль, ярын геленез», – диде. Ягъни, бай әфәнде буш түгел, иртәгә килегез. Крестьяннарга чыгып китүдән башка чара калмаган иде. Алар бинадан чыктылар да, исәпсез-хисапсыз вак урамнар, тыкрыклар аркылы яңадан мосафирханәгә әйләнеп кайттылар. Кичен мосафирханә янына тагын ачык авызлар өере җыйналды. Аларның күбесе бирегә кызык карарга, ягъни йөзләрен ачык йөртүче татар хатын-кызларын күрергә дип килгән иде. Иске гореф-гадәтләр кысасында томаланып, ярым йокым сорап яшәгән авыл халкы өчен бу, чыннан да, шаккатыргыч бер тамаша иде күрәсең. Шул вакыт кинәт төркем эчендә саф татарчалап дәшкән көр тавыш ишетелде. Мөһаҗирләр, колакларын тыргызып, эчке бер шатлык кичергән хәлдә сагаеп калдылар. Ул арада ярым төрекчә, ярым грекчә киенгән бер кеше халык төркемен аралы-ера алга чыкты да, татар крестьяннары янына килеп туктады. «Исән-сау гынамы, кардәшләр? Каян җилләр ташлады сезне монда?» Крестьяннар якташ кешене уртага алып, аңа сораулар яудыра башладылар. «Мин Гариф атлы, тегермәндә байда хезмәт итәм. Бай үзе дә безгә якташ кеше, Саратов губернасыннан күчеп килгән», – диде ул. Аннары Гарифтан мондагы җирләр, тәртипләр һәм кешеләр турында сөйләвен үтенделәр. Гариф туры җавап бирәсе килмичәрәк күрәсең, бераз вакыт дәшмичә уйланып торды. Чыннан да, нәрсә әйтсен ул аларга? Фәкыйрь кешегә һәр җирдә дә яшәү авыр дисенмени? Биредә хәтта туган илдәгегә караганда да авыррак. Чөнки мондагы түрәләр ярлы халыкны бигрәк тә рәхимсезрәк, оятсызрак рәвештә талыйлар һәм мыскыл итәләр дисеңме? Буларның һәммәсен Гариф үз җилкәсендә татып белде инде. Яңа күчеп килүчеләрне дә шундый ук авырлыклар, мыскыл җәберләр, шундый ук ач ялангач тормыш көтә дип ничек күзгә бәреп әйтмәк кирәк. Шуңа күрә Гариф озын юл үтеп тәмам алҗыган, арыган крестьяннарның өмет-ышанычларын бөтенләй җимереп ташларга теле бармыйча, хәлне берникадәр матурлабрак сүрәтләргә тырышты. «Аллаһы боерса, тора-бара барысы да рәтләнер», – диде ул. «Ләкин кыенлыклары да күп булыр билгеле. Мөтәссарифка, мәсәлән, чәйлек бирергә кирәк. Бирмәсәң, ул сезне бөтенләй уңдырышсыз җиргә илтеп тыгачак. Анда тагын волость начальнигы, ягъни аларча әйтсәк, нахия мөдире һәм башка шундый түрәләр бар. Аларын да бәхшишсез калдырып булмый. Юкса мөдир әфәнде сезгә иң яман җирне бүлеп бирәчәк. Бәхшишен бирербез бирүен, биредә ансыз бер адымда атлап булмаслыгын үзебез дә күреп торабыз. Ә менә телне белмәү җафалый. Беркем дә безне аңламый», – дип куйды крестьяннардан берәү. Гариф үз якташларының хәсрәтле йөзләренә карап торды да, көтмәгәндә: «Безнең тегермән әлегә эшсез тора. Вакытым күп. Әгәр теләсәгез, мин сезгә бу эштә булыша алам», – дип тәкъдим итте. Бу сүзләрнең ихлас күңелдән әйтелгәнлегенә шикләнер урын юк иде. Шуңа күрә мөһаҗирләр Гарифның тәкъдимен шатланып кабул иттеләр. Гариф иртәгә янә килергә булып саубуллашты да өенә китеп барды. Җир өстенә кичке караңгылык төшеп, күз бәйләнер чак җитте. Күктә бер-бер атлы йолдызлар кабына башлады, шәһәрнең пычрак урамнары, фәкыйрь йортлары айның көмеш сыман җемелдәгән нурлары астында тынып, шымып калдылар. Мосафирханә янында җыелып торган ачык авызлар төркеме дә инде күптән өйләренә таралышкан иде. Кинәт шушы тынлык эчендә шәһәрнең төрле почмакларыннан мәзиннәрнең көйләп азан әйткән тавышлары ишетелде. Мәчетләр елына 2 генә мәртәбә,
Корбан һәм Рамазан бәйрәмнәрендә генә халык белән шыгрым тулып, калган көннәрдә алар идәннәренә җәелгән палас, көрпәләренә тузан җыеп, буп-буш һәм бикле торса да, мәзин халкы мөэмин мөселманнарны гыйбадәткә чакырып, көненә 5 тапкыр манара башыннан азан әйтергә күнеккән иде. Азан авазына куркынып уянган ишәкләр ачы тавыш белән акырып җибәрделәр. Аларга тагын шәһәрнең төрле почмакларыннан хаулап эт өргән тавышлар да килеп кушылды. Аннары шәһәр, яңадан үлем тынлыгына чумып, каты йокыга талды. Иртәгесен мөһаҗирләр кояш чыгар-чыкмас йокыдан торып, калдык-пыстык ризыклары белән тамак ялгадылар да, кые суы белән сусыннарын баскач, таңда ук кабат килеп җиткән Гариф җитәкчелегендә яңадан Мутассариф канцеляриясенә юнәлделәр. Кичә буш склад янында очраган таныш каравылчы бүген җир өстенә сузылып яткан килеш йокы симертә иде. Идарәдә дә алар кичәге карт төрек чиновнигын гына очрата алдылар. Мутассариф үзе әле килеп җитмәгән иде. Карт чиновникка Гариф үзләренең нинди эш белән йөрүләре турында сөйләргә кереште. Тегесе ара-тирә Гарифны сөйләвеннән бүлдереп, аңлаешсыз телдә ниндидер искәрмәләр ясап куя. Һәм сер катыш бер ихтирам белән көлемсерәп, әледән-әле мөхаҗирләргә таба күз карашы ташлап ала иде. Аның бу елмаю көлемсерәвендә ниндидер астыртын хәйлә, мәкер бар шикелле иде. Ниһаять, карт төрек белән әңгәмәсен тамамлап, Гариф якташлары янына килде. «Нихәтле тартышсам да күндереп булмады карт шайтанны», – диде ул. «Җан башына 15 көмеш бирмәсәгез, җирнең юньлесе тәтемәячәк», – ди. «Шуңа килешсәгез, җирне якын тирәдән бүлеп бирербез», – ди. Кеше башына тәңкә ярым. Бу булай да кесәләре саеккан мөхаҗирләр өчен тәмам белдергеч сумма иде. Шулай да үзара киңәш табыш иткәч, алар ризалык бирделәр. Ул арада Мутассариф та килеп җитте. Йомышчы крестьяннарга сынаулы күз карашы ташлап һәм карт төрек белән үзара берничә сүз әйткәләшеп алгач, ул тузан баскан бер өем иске китаплар өстенә өелде дә, шулар арасыннан нәрсәдер эзләп актарынырга тотынды. Ниһаять, аннан таушалып, чит-читләре теткәләнеп беткән бер карта тартып чыгарды һәм Гарифны да үз янына чакырып, аның белән озак кына нидер сөйләшеп торды. Аннан соң ике түрә бик озаклап, төпшенә-төпшенә мөхаҗирләрнең паспорт, документларын барларга тотындылар. Ниһаять, карт чиновник Мутассариф белән үзара пышылдашып алгач, Гарифка таба борылды һәм аңа нәрсәдер әйтте. Тегесе үз нәүбәтендә якташларына таба борылып, түрәнең сүзләрен тәрҗемә итеп бирде. «Хәл кылынды», – ди. «Акча бирергә куша». Мөхаҗирләр берәр тиенләп дигәндәй, тиешле сумманы җыйнап, карт төрекнең кулына тапшырдылар. Тегесе акчаны үзенең капчыктай киң авызлы кесәсенә җәһәт кенә салып куйды да, Мутассариф боерыгы буенча күчеп килүчеләргә сөрергә яраклы җир бүлеп бирү турында якындагы нахиянең башлыгы мөдир әфәндегә боерык язарга кереште. Бу нахия иске шәһәрдән нибары 120 чакрым чамасы гына ераклыкта булып, юлга хәзердән үк чыгып китсәң дә мөмкин иде. Ләкин Гариф иртәгә кадәр сабыр итәргә һәм бүгенге көнне юл хәстәрен күрү эшләре белән шөгыльләнергә киңәш бирде. Крестьяннар аның киңәшен мәслихәт табып, мусафирханәгә кире кайттылар һәм юл әзерлеген күрә башладылар. Аларга иң беренче чиратта әйберләрен ныклап бәйләргә һәм аларны төяп барыр өчен ишәкләр ялларга кирәк иде. Ниһаять, кичке караңгылык төшкәч, арып-талып, ләкин күңелләре тынычланган бер хәлдә алар йокларга яттылар. Икенче көнне иртән офык читләре кояш нурларына манчылыр-манчылмас, мусафирханәгә янә Гариф килеп җитте. Ул килгәч, җыену-тиянү мәшәкатьләре башланды. Кечерәк балаларны ишәк сыртларына ике яклап асылган кәрзиннәр эченә урнаштырдылар. Дәүрәкләрен туп-туры ишәкләргә бәйләп салынган йөкләр өстенә менгереп утырттылар. Карт-коры, авыру кешеләргә дә шуннан ук урын бирелде. Моңарчы һичберсенең үз күзе белән күргәне булмаган гаҗәеп хайван сыртында селкенеп баруы никадәр генә кызыклы тоелмасын. Кыз балалар ишәкләргә курка-курка гына менеп утырдылар, ә малайлар киресенчә, тай дип белеп, баштан ук аларга гашыйк булганнар иде. Алар озын колаклы, юаш кылыннар тирәсендә шатланыша-шатланыша бөтерелеп уйнап йөрделәр. Хатыннар исә ишәкләргә кызганып карыйлар иде. Аркаларына өелгән авыр йөкне нечкә ботлары күтәреп тора алмас,
Ишәкләр менә-менә егылып китәр төсле тоелды татар хатын-кызларына. Әммә ишәкләрнең кыяфәтләрендә бер нинди авырсыну, җәберләнү сизелми иде. Алар күндәм кыяфәттә колакларын селеккәләп, тын гына басып торалар һәм күрәсең, кузгалып китәр өчен кушчы терекләрнең сөрән салып кычкыруын гына көтәләр иде. Мөхаҗирләр кәрваны ниһаять кузгалып китеп, Анадолу ярымутравының борынгы бер сукмагы буйлап сәфәр чыкканда, утлы шардай кызарып янган кояш офык читеннән әле аз гына югары күтәрелеп килә иде. Янып киеп, саргылт төскә кергән уңдырышсыз сахрада тереклек бөтенләй юк шикелле. Бары үзәнрәк җирләрдә генә ара-тирә ялгызак тут агачлары очраштыргалый. Мингерәүләткеч эссе кояш нурлары астында сәгатьләр буе өстерәлеп барганнан соң, җәенке ботаклы шул тут агачлары күләгәсендә бераз ял итеп алу кызыгырлык нәрсә булса да, мөхаҗирләр юлны бер нинди тукталуларсыз дәвам иттеләр. Аларның күңелләрен бары бер генә теләк, тизрәк яңа җиргә барып җитү теләге генә биләп алган иде. Күченеп йөрүләрдән тәмам алҗып, алар тыныч өй тормышына, авыр хезмәтле, ләкин юл газапларыннан арынган утрак тормышка сусаганнар иде. Ниһаять өйлә вакытларында тәмам арып-талып, үлеп тамаклары ачкан һәм сусаудан авызлары кипшергән бер хәлдә алар Нахия үзәгенә, хәрабәләрдәй таралып утырган ярым җимерек бер авылга килеп керделәр. Нахия мөдиренең өе янына туктап, иң элек суга ябырылдылар. Аны бик озаклап, бөтен тәмен, рәхәтен татып эчтеләр. «Аллага шөкер, шундый тәмле нәрсә өчен ришвәт сорамыйлар әле», дип, кайсыдыр хәтта шаяртып та алды. Гариф берничә мөхаҗирне ияртеп, Нахия мөдирен эзли китте. Яңа килүчеләрне күрергә дип, бөтен авыл урамга чыккан иде. Гел аш яшәүдән корсаклары каптай күпкән шәрә малай-шалайлар, кызарган, ялкынсынган күзләреннән бер өзлексез яшь агып торган зәгыйфь картлар, сәләмәләргә төренгән карчыклар, ябыгып, тәмам өрәкләргә охшап калган ирләр һәм баштан алып аякларына хәтле тоташ карадан киенгән хатыннар, булар барысы да мөхаҗирләр алдына бөтен кызганыч кыяфәтләре белән килеп бастылар. Ул арада мөдир үзе дә күренде. Кайдадыр күләгәдә тәмле йокыга талган җиреннән аны урамдагы шау-шу уятып чыгарган иде. Мөхаҗирләр аңа мутасаррифның язма боерыгын тоттырдылар. Ул аны укып чыкты да, шундук бернинди кинаясез-нисез турыдан-туры ришвәт сорады. «Кеше башына 5 куруш сорый», дип тәрҗемә итте Гариф. «Бүген үк җирне күрсәтәм», ди. Мөхаҗирләр ришвәт бәһәсен күпсенеп, ризасызлык белән шаулаша башлаганнар иде дә, Сафа аларны туктатып калды. «Сез нәрсә, туганнар? Моңарчы баш тартмадык бит. Ришвәтен дә, шәйлеген дә бирә килдек. Монысы соңгысы булыр, Алла боерса. Кире борылып кайтып китмәссең ич инде». Гариф та Сафага өстәп әйтте. «Мутасарриф кәтибе, ягъни писере әйтә. 5 ай буе эш хакы алганыбыз юк, ди. Аларга да ничектер яшәргә кирәк ләбаса». Соңгы дәлил тагын да ышандыргычрак булып яңгырады. Мөхаҗирләр берникадәр вакыт ык-мак килеп, офтанып тордылар да куеннарына тыгылдылар. «Җире юньле булса, акчасы жәл түгел анысы», дип үз-үзләрен юаткан булдылар. Мөдир үзенә бирелгән акчаларны һәммәсенең дә күз алдында берәмләп санап чыкты. Аннары акчаны тиз генә кесәсенә салып, коңгырт көрән төстәге бәләкәй ишәгенә менеп атланды да, мөхаҗирләргә үзе артыннан ияргә кушып, кулын болгады һәм тезгенне тартты. Яннан караганда, мөдирнең ишәк өстеннән җиргә тияр-тимәс салынып торган озын аяклары бөтенләй сөйрәлеп бара шикелле иде. Кояш кидергән сыргылт үләнле буш дала буйлап күпмедер баргач, кичкенә генә урманлы һәм инешле уйсу бер җиргә җиттеләр. Мөдир ишәген туктатты. Аңардан күрә кәрван да тукталды һәм сагаюлы бер кыяфәттә тынып калды. Мөдир башын төрле якка боргалап, әйләнә-тирәне хуҗаларча күздән кичерде һәм кулларын киң итеп җәйде дә нидер әйтеп куйды. Мөхаҗирләр шундук сораулы күз карашларын Гарифка текәделәр. Ул әйтә, менә шушы җир, урман сулар һәммәсе дә сезнеке, ди. Бар кеше тантаналы бер төстә тынып калды. Хәтта бала елаган тавышлар да ничектер тынгандай булды. Әйтерсең лә, алар да һәммәсен аңлый.
һәм бу бәхетле минутның килеп җиткәнен олылар кебек үк күптән зарыгып көтә иде. Кешеләрне гүя кинәт кенә кодрәтле бер хис биләп алды. Алар һәммәсе бер юлы җиргә тезләнделәр, кулларын кушырып, белгән догаларын укырга керештеләр. Тормыш яңа баштан башлана иде. Һәр хәлдә аларга бу шулай булып тоелды. Мөдир һәм кушчы төрекләр бер-берсенә аптыраулы күз карашлары ташлашып алдылар. Аннары мөдир берничә сүз әйтеп, мөһаҗирләр белән хушлашты да ишәген кайтыр юлга борды. «Нәрсә ди ул?» – дип сорадылар Гарифтан. «Сезгә әйбәт, имин тормыш теләде. Ә урнашып беткәч, үзе янына кирәкле кәгазьләрне алырга килсеннәр», – диде. Моның киләчәктә булачак яңа ришвәтләргә киная икәнлеген мөһаҗирләр аңламадылар билгеле. Гариф та, аларның беренче шатлыклы минутларын бозарга теләмичә, бу хакта әйтеп тормады. Ул бары мөдир белән киләчәктә ничек мөгамәлә итәргә кирәклеген генә соңыннан мөхаҗирләргә төшендереп бирмәкче булды. Ишәкләр өстендәге йөкләр төшерелеп, бушатылып беткәч, кушчы төрекләрне дә кайтарып җибәрделәр. Аннары җир өстенә келәм юрганнар җәеп, учак яктылар, чәй кайнатырга куйдылар. Олырак бала-чага, яшь җилбәзәк инеш буена йөгерде, җиңги апайлар җыелган керләрне уарга, сабый балаларны коендырга кереште. Чәйнекләрдә сулар кайнап чыкты, чәйләр пешерелде, инеш буеннан кыенучылар, юынучылар менде, һәммәсе дә шат күңелле. Берсенең дә бер нәрсә турында да уйлыйсы килми, барысы да рәхәтләнеп ял итәргә ашкынып тора. Ул арада уен-көлке сөйләшү, көлешүләр башланып китте, ә кемдер берсе җырлап ук җибәрде. «Ал идек без, гөл идек без, туган үскән илләрдә, кая барсаң да бер кояш, шат яшәрбез гөлләрдәй». Җырлаучы Саҗидә иде. Аңа бүтәннәр дә кушылды. Күңелле бәйрәм кичке караңгыга кадәр дәвам итте. Моңа бигрәк тә Гариф шат иде. Чөнки аның күптән инде болай рәхәтләнеп, бала чактан ук таныш булган туган ил җырларын тыңлап, күңел ачып утырганы юк иде. Икенче көнне иртән мөһаҗирләр йокыдан, әйтерсең лә яңа туган кешеләрдәй тәмам үзгәреп, дәрт һәм шат күңел белән тордылар. Инде башка бер каяда сәфәр чыгасы юк иде. Ниһаять, алар үз урыннарында, үз җирләрендә. Монда алар яңа баштан төпләнеп, яңа тормыш корып, бәхет һәм муллыкта яши башларлар. Шушы уй-хыял аларны хәзердән үк иртәнге чәйне эчкәч тә нинди дә булса эшкә тотынырга әйдәп тора иде. Ләкин Саҗидә ниндидер эчке бер сизенү беләнме, әллә бүтән сәбәптәнме, хуҗалык эшләренә керешкәнче, иң элек әйләнә-тирәнең табигате һәм тормыш шартлары белән танышуны кирәк тапты. Шуңа күрә ул, һичкем көтмәгәндә, үзенең авылдашларына «Әйдәгез әле, башта якындагы берәр авылга барып кайтыйк», – дип әйтеп куйды. «Күрик әле, мондагы халык ничегрәк яши икән, йорт-җирләрен ничек корганнар, ни ашап торалар, ничек киенәләр, нәрсә чәчәләр, һәммәсе дә безнең өчен кызыклы бит. Гариф абый бәлки безгә аңлатып күрсәтеп йөрер, шулай бит, Сафа?» Сафа белән Хатип Саҗидәнең тәкъдимен шундук хуплап каршы алдылар. Башкалар да бу эшне бик мәгъкүл күрде һәм, шаугыр килеп, Саҗидәне мактарга кереште. «Һәй, акыллы да инде син, Саҗидә. Менә ичмасам бу сүз дисәң дә сүз. Маладис, Саҗидә». Гариф та үзенең якташларын ияртеп йөрергә бик теләп риза булды. Озак та үтми, мөһаҗирләр арасыннан сайлап алынган унлап илче, шулар исәбеннән Сафа белән Саҗидә дә Гариф җитәкчелегендә 5-6 чакрым ераклыкта урнашкан бер төрек авылына карап юл тоттылар. Юлны кыскарта төшәр өчен алар кояшта янып көйгән үләнле дала аша турыдан гына киттеләр һәм бераздан авылга барып та җиттеләр. Авыл артында җиләк-җимеш һәм яшелчә бакчалары тезелеп киткән иде. Үзләре өчен чит-ят үсемлекләрне күргәч, һәммәсе дә туктап кызыксынып карарга тотынды. «Менә бу койма артындагылары йөзем агачлары», – дип аңлатты Гариф, кулы белән төртеп күрсәтә-күрсәтә. «Әнә тегеләре фасоль, ягъни төрек борчагы, анысы безнең Рәсәй ягында үсми. Ә тагын да арырак ныгыт борчагы. Аны берәрегезнең ашап караганы бармы?» «Барын бар да, тик ул безгә ошамады. Ничектер тәмен тапмадык без аның. Аны монда бик күп игәләр. Сезгә дә мөгаен аңа ияләшергә туры килер», – дип куйды Гариф. «Әнә тегендә күрәсезме? Көнбагыш сымак үсемлекләрне. Алары ингинар дигән үсемлек. Ә аңардан бераз гына арырак бадымҗан, ягъни безнеңчә әйтсәк кабак. Әнә анда суган түтәлләре.
Бакчаларның күбесен чүп үләне басып киткән иде. Бала-чага һәм хатын-кыз шул чүп үләннәрен утап йөри, ир затыннан берәү дә юк диярлек. Бары кайбер бакчаларда гына авыру кыяфәтле, бетерешкән, зәгыйфь гәүдәле берничә карт күзгә чалынды. Саҗидәне бу гаҗәпләндерә калды. Монда нишләп гел хатын-кызда бала-чага гына эшлисең? Бер дә таза ирләр күренми. Ирләре кайда соң буларның? Дип сорады ул. Монда бөтен хуҗалык эше хатын-кызга йөкләнгән, дип җавап бирде Гариф. Ирләр гомерләрен гел яуда, сугышта уздыралар. Күбесе шунда үлеп тә кала. Исән-сау кайтканнары да өйдә озак тормый. Аларны яңадан гаскәри хезмәткә чакырып алалар. Безне дә монда шундый язмыш көтәме? Дип сорап куйды берәүсе. Төркия мәмләкәтендә яшәүче мөселманнар булгачыннан сезне дә димәк, шул ук язмыш көтә инде, диде Гариф. Мөһаҗирләр гүя бер күкрәктән сулагандай, һәммәсе бер юлы авыр сулап, көрсенеп куйдылар. Гариф исә якташларын шундый күңелсез уйларга төшерүенә үзен үзе битәрләп, әңгәмәне тизрәк икенчегә борып җибәрергә ашыкты. Күрәсез мәнә тегендә, тау итәгендә, бодай басуы. Ә сулдарак тәмәке җире, дигән булды ул, баягы сүзен дәвам итәргә теләп. Әммә мөхаҗирләрнең төшенке күңелен болай җиңел генә күтәреп булырлык түгел иде инде. Авылның котсыз күренеше аларны инде тәмам шомландыра калган иде. Чыннан да, авылда бер генә дә төзек йорт күзгә чалынмады диярлек. Һәммәсе дә иске, төртсәң ишелергә тора шикелле. Әле анда, әле монда тәртипсез рәвештә таралып утырган бу кыйшык өйләр тирәсендә каралты кура, киртә кыйма ише хуҗалык корылмалары күренми генә түгел, кайсы берләренең хәтта түбәләре дә юк иде. Булганнарының да түбәгә ябылган салам һәм камышлары бер якка авышып, астан, кояшта ялтырап, бәпкә башлары шәрә эргәләр күренә иде. Күпчелек йортларның стеналарында мунча төннекләре сыман эреле-ваклы тишекләр, тәрәзәләр караеп тора. Ә кайберләрендә шул ярты-йырты тәрәзәләр дә тышкы яктан такта кисәкләре белән томалап куелган иде. Авылда бары 2 йортның гына түбәсе чирәп. Аларының кыйма белән тотып алынган ишек аллары һәм ишек алларында каралты куралары да бар. Бу йортларның берсе көй мохтарыныкы, ягъни авыл старостасыныкы булып, икенчесе төрек ярлы ябагасын талап байыган бер грек сәүдәгәренеке иде. Рәшәткәсез киң тәрәзәле грек өе авылда кояш нуры төшә торган бердән-бер йорт булып санала иде. Урамда кая карама анда йылкыш этләр иере күзгә ташлана. Шунда ук аяк астында үләксәләре аунап ята. Бу үләксәләрне җыеп алырга да өлгермиләр иде күрәсең. Хәер, шул этләрдән башка урамда бүтән җан иясе күренми дә диярлек. Бары Мохтар өе белән грек сәүдәгәренең кибете янында гына башларын түбән салындырып, сәләмә киемле берничә төрек карты басып тора. Аларның җансыз кыяфәтләре авыл дип аталган бу хәрабәләр өемен тагын да котсызрак итеп күрсәтә иде. Ә инде әллә каян килгән чит ят мусафирларны тамаша кылырга дип, шул җимерек куышлардан коры сөяккә калган ябык бала-чага, сулган йөзле хатын-кызлар, кирләнеп беткән сәләмә киемле зәгыйфь карчыклар, кайсы чулак, кайсы чатан яки аяксыз бөкре картлар бер-бер артлы урамга чыга башлагач, мөхаҗирләр бөтенләй хафага төштеләр. Гариф авыл картларына үзләренең кайдан һәм нинди йомыш белән килүләре турында аңлатып бирде. Шуннан соң бу ярым тере күләгәләр аңладык дигән бер ым каккандай, сизелер-сизелмәс кенә итеп башларын селеккәләп алдылар. Саҗидәнең үтенүе буенча Гариф бер корткадан үзе яшәгән өйнең эчен күрсәтүен сорады. Кортканың тоңган, төссез күзләрендә гаҗәпләнүгә охшаш бер галәмәт чагылып узды. Ул күрәсең үзенең шыксыз, ярлы өен чит ят кешеләргә күрсәтергә уңайсызлана иде. Ләкин кунакчыллык йоласын бозудан куркыпмы, ул татар мөхаҗирләренең үтенечен кире кагарга базмады һәм аларны һәммәсен өйгә керергә чакырды. Стеналары коргаксып ярылган балчык өй ниндидер могҗиза белән генә аумыйча тора шикелле иде. Ишек хезмәтен үтәгән ниндидер тишекнең бусагасы аша татарлар караңгы, сасы бер куышка килеп керделәр. Күз караңгыга ияләшә төшкәч, өй эче андагы әйберләрне шәйләрлек дәрәҗәдә яктырып киткәндәй булды. Стеналар буена күп дигәндә аршын киңлегендә булыр тар утыргычлар тезелеп куелган иде.
Саргаеп теткәләнеп беткән камыш келәмнәр җәелгән шул утыргычларның берсендә аякларын бөкләп бер төрек карты наргилә тартып утыра. Аңардан ерак түгел, аякларын шулай ук бөкләп утырган килеш буй-сынга яшьрәк бер хатын кием ямый. Чит-ят кешеләрне күргәч, ул болай да какча яңаклы ябык йөзен тагын да каплыйрак төште. Җир идәнгә җәеп салынган сәләмә юрган өстендә шәп-шәрә бер бала үзенең уенына чумган. Уенчык дигәннәре төрле төстәге кәгазь кисәкләреннән, корама чүпрәк чапраклардан гыйбарәт булып, ул аларны үзенең алдына тезеп салган иде. Өйгә ят кешеләр килеп кергәч, ул да күрәсең курка калды һәм җәһәт кенә идәннән сикереп торды да, җан-фәрманга чабып, ямау-ямап утыручы әлеге хатын янына ташланды. Утыргычка үрмәләп менде дә, хатынның җилкәсе артына яшеренде. Аннары шуннан торып, куркынган елтыр күзләре белән кунакларны кызыксынып күзәтергә тотынды. Кортка исә татарларның үтенечләрен аңлатып булса кирәк, карт төрекнең колагына нидер пышылдап әйтте. Тегесенең зур бер өмете җимерелгәндәй, татарлар ишектән кергән чакта җанлана башлаган чырае кинәт яңадан сүрелеп калды. Шуннан соң инде ул үзенә бирелгән сорауларга да әллә ничек теләмичә, кыска гына җаваплар кайтарды яки бөтенләй дәшми утырды. Ләкин картның шул саран җаваплары буенча да мондагы халыкның авыр тормышы бөтен тулылыгы, кырыслыгы белән мөһаҗирләрнең күз алдына килеп басты. Авыл утырган бу җир-сулар һәммәсе милектарныкы, ягъни безнеңчә әйтсәк, алпавытныкы икән, диде Гариф, картның сүзләрен тәрҗемә итеп. Шулай ук бу җирләрдән алынган уңышның да күп өлеше чит кешеләргә китә ди. Әйтик, уңышның уннан бер өлеше гышыр сәдакасы итеп казнага бирелсә, яртысын җир хуҗасы алпавыт каерып ала, тагын бик күп төрле салымнар түләгәннән соң калган кичтики генә өлешен төрек игенчеләре үз ихтыяҗлары өчен тоталар. Менә бу гаилә дә шулай ачлы-туклы яши икән. Бердән-бер уллары булган икән дә, ул сугышта һәлак булган. Хәзер менә аның авыру хатыны белән яшь баласы һәм әлеге карт белән карчык бөтенләй тәрбиячесез калганнар. Җирне сөреп эшкәртердәй кеше булмагач, арпа белән бодайны бөтенләй икми башлаганнар, бөтен ышанычлары шул җиләк-җимеш бакчасы биргән уңышта гына икән. Алайсам, хәлифә җирендә дә салымнар белән алпавытлар бар булып чыга, дип сорап куйды татарлардан кемдер. Анысы аның һәр җирдә җитәрлек, диде Гариф, тәрҗемәсен дәвам итеп. Әнә этләр нихәтле күп тә, алпавытлар алардан да күбрәк, ди карт әйтә. Һәммә әйбәт җирләр алар кулында, ди. Шулай ук мәчет, мәдрәсәләр дә үзләренә иң яхшы җирләрне эләктереп алалар, ди. Безнең ишегә ди иң яман җирләр кала. Анда да әле игеп алынган уңышның күп өлешен шул ук байлар тартып ала, ди. Аннары монда казна җирләре дә бар икән. Күчеп килүчеләргә җирне шул хисаптан бүлеп бирәләр, ди. Салым түләр вакыт җиткәч, ни хәл итәргә дә белгән юк, ди. Әллә нинди күз күрмәгән, колак ишетмәгән салым ясаклар түләргә туры килә, ди. Татар мөһаҗирләре бу сүзләрне башларын чайкый-чайкый, тирән бер борчылу белән тыңлап тордылар. Нәрсә ашап торалар соң алар? Алла ни бирсә шуны, кайчакта бөтенләй ашамыйча калган көннәре дә була икән, диде Гариф. Өйдә ничектер мич күренми, дип куйды Саҗидә, тирә-ягына карангалап. Әнә мангал бар ич. Аларда ул мич хезмәтен үти, диде Гариф. Казаннар кайда? Ашны ничек пешерәләр? Пешерер ризыгы булмагач, казанның ни хаҗәте бар, диде Гариф. Ни миче, ни савыт сабасы булмаган һәм һәрбер почмагыннан фәкыйрьлек, ачлык, үлем тешен ыржатып торган бу йорттан күчеп килүчеләргә үрнәк булырдай бер нәрсә дә күренми иде. Шуңа күрә алар, хуҗалар белән җылы гына саубуллашып, тизрәк чыгып китү ягын карадылар. Урамда аларны үгез кебек таза, юан бер төрек каршы алды. Шушы авылның старостасы, көй мохтары иде бу. Авылга татарлар килүен ишеткәч тә, ул үзенең хакимлеген күрсәтер өчен тизрәк алар янына ашыккан иде. Иң беренче эше итеп Мохтар урамга йөзен капламыйча чыкканы өчен Саҗидәгә шелтә белдерде. Һәм шын түрәләрчә кырыс тавыш белән аңа моннан соң йөзен гел каплап йөрергә боерды. Аннары әллә үзенең байлыгы дәүләте белән мактанырга ниятләп, әллә инде фәкыйрь йортны күрүдән татарларда туган авыр тәэсирне бераз йомшартырга теләп, ул аларны үз өенә чакырды. Түрә кешенең сүзен кире кагып буламыни? Татарлар һәммәсе дә көй Мохтар артыннан иярергә мәҗбүр булдылар. Урам буйлап барганда,
Мохтар кинәт бер йортның тәрәзәләрендә рәшәткәләр юклыгын күреп алды да, тәмам бусарынып, сүгенә җикеренә шундук йорт хуҗасына ябырылды һәм хәзер үк үз күз алдында рәшәткә капкачларны кире үз урыннарына беркетеп куярга боерды. Бу тамашаны күреп гаҗәпкә калган мөһаҗирләргә Гариф аңлатып бирергә кирәк тапты. Монда шундый бер закон бар. Ул закон буенча һәрбер мөселман өенең эше чит-ят күзләрдән яшеренгән булырга тиеш. Шуңа күрә биредә бары бүтән диндәге кешеләрнең торак йортларында гына тәрәзәләр капкачсыз була, диде ул. Баягынак авылга кереп барышлый ук мөһаҗирләр күзенә чалынып калган чирәп түбәле, каралты-куралы таза йорт янына килеп җиткәч, Мохтар һәммәсенә сәлам биргәндәй, кулларын як-якка җәеп, башын ия төште дә: «Хош килдеңез, буйруңыз», диде. Ягъни, хуш килдегез, рәхим итегез. Татарлар өйгә керделәр. Төрек игенчесе өендә күргән фәкыйрьлек белән Мохтар өендәге иркенлек, муллык арасында әйтерсең лә күк белән җир аермасы бар иде. Матур итеп җыештырылган иркен, якты бүлмә, ишек-тәрәзә яңакларына, түшәмгә әллә нинди сырлы бизәкләр уеп эшләнгән, стеналары ап-ак. Утыргычларның һәрберсенә ефәк тышлы йомшак көрпәләр җәелгән. Идәндә зиннәтле келәм паласлар, кыскасы, өйдәге һәр нәрсәдә байлык, муллык күренеп тора иде. Өйне карап бетергәч, Мохтар кунакларны ишек алдына алып чыкты һәм ачыктан-ачык бер горурлану белән аларга үзенең мал-мөлкәт тулы келәтләрен, каралты-кураларын күрсәтеп йөрде. Ахырда, мактанырдай әйберләре һәммәсе дә инде күрсәтелеп бетте кебек тоелгач, ул мөһаҗирләргә моннан 20 еллар элек үк Төркиягә күчеп килеп, якында гына авыл булып утырган татарлар янына барып килергә киңәш итте. Анда үзегезнең киләчәк тормышыгыз өчен кызыклы, файдалы нәрсәләр табарсыз, диде. Симереп, юанайып, аякларын көчкә генә атлап йөргән мактанчык түрә һәм аның купшы йорты инде болай да саруны кайната башлаган иде. Шуңа күрә мөһаҗирләр Мохтарның киңәшен шундук элеп алдылар. Моның өстенә 20 еллар элек күченеп килгән татарларның үз көчләре белән төзегән авылларын күреп кайту мөмкинлеге дә аларны кызыктыра иде. Мәхмүд Галәү. Мөхаҗирләр. Юлда барганда мөхаҗирләр күз алдында тылсымлы әкияттәгедәй бер күренеш сыман яшеллеккә чумган иген басулары, ашлык эскертләре белән шыгрым тулы ындырлар, бал кортлары безелдәвеннән, кош сайравыннан тирә-ягы шаулап торган җиләк-җимеш һәм яшелчә бакчалары, шулар янәшәсендә коймалар белән әйләндереп алынган пөхтә, таза йортлар, каралты-кура, амбарлар шәүләләнеп торгандай булды. Әмма авылга якынлашкан саен бу сихри шәүләләр берсе артыннан икенчесе таралып юкка чыга бардылар. Әлеге татар авылы тирәсендә яшел басулар да, ашлык тулы ындырлар да күренми иде. Тик кайбер йортлар, дөресрәге, чыбык-чабыктан ничек кирәк алай әтмәлләнгән һәм түбәләренә төрле чүпрәк-чапрак, йыртык бишмәт, киез ише нәрсәләр ябылган шалаш-куышлар янында гына чүп үләне басып киткән бәрәңге түтәлләре күзгә чалынгалы иде. «Я Ходай, кая килеп эләктек соң без?» – дип пышылдады Саҗидә, тәмам хайран калып. «Татар авылы түгелдер бу, чигән җәйләведер». Ләкин Саҗидә ялгыша иде. Аның чигән җәйләве дигәне чыннан да татар авылы иде.
Күп тә үтми, авылга ниндидер кешеләр килүе турында хәбәр таралып, шалаш ишекләрендә йөзләрен яулык читләре белән каплаштыргалаган хатын-кыз башлары күренә башлады. Кыюраклары бөтенләй ишек бусагасыннан атлап чыгып, ерактан килгән ватандашларына чиксез бер гаҗәпләнү белән карап торалар иде. Күрәсең, өс-башларының иске, йыртык булуы гына аларны кунаклар янына якынлашудан тыеп тора иде. Бары тик шат күңелле малай-шалайлар гына чикләвек кабыклары һәм таш мәрҗәннәр тезеп бизәгән чүпрәк тасмаларын җилкәләре аша хәситәдәй асып, берни булмагандай, урам буйлап ду килеп чабып йөриләр иде. Фәкыйрь авылының уртарак бер җирендә башка шалаш һәм куышлар арасыннан айлы манарасын югарыга чөеп мәчет тора. Авыл читендәге калкулыкта җимерек шалаш куышлардан юри ерактарак булырга теләгәндәй берничә һәйбәт, таза йорт күренә. Алары күрәсең, авылның хәлле кешеләре тора торган өйләр иде. Татар мөһаҗирләре башта шул бай күренешле йортларның берәрсенә кереп чыгарга булдылар. Арада төзелеше белән дә, кыяфәте белән дә Казан арты татар авылларындагы йортларны хәтерләткән бер өй янында туктадылар да капка шакыдылар. Төбәкнең иң бай, иң дәүләтле кешесе, авыл старостасы Гафият хаҗи йорты иде бу. Ак йөзле, җитез хәрәкәтле, буй-сынга да әле күркәм генә булган Гафият хаҗи капканы үзе чыгып ачты. Аның бөтен килеш-килбәте, иске татар гореф-гадәтләрен нык саклавын күрсәтеп тора иде. Мөһаҗирләрнең нинди йомыш белән килүләрен ул шундук аңлап алды булса кирәк. Кыска гына дуга кылып, битен сыйпаштыргач, Гафият хаҗи кунакларның һәрберсе белән ике куллап күреште дә, Саҗидәгә үткен, ялтыр күз карашын ташлап алды. «Әйдәгез, рәхим итегез, кадерле кунаклар, хуш килдегез!» Кунаклар исемнәрен, кайдан килүләрен әйтеп, кыенсынып кына үзләренең йомышларын белгерттеләр. «Монда килеп бик әйбәт иткәнсез», – диде хаҗи, якты чырай белән елмаеп. «Мин үзем дә Мәңгәр ягыннан булам. Ә мондагы халык бөтенесе диярлек күшәр белән Кышкардан килгән кешеләр. Һәммәсе дә якташ, бер як кешеләре ягъни. Без бирегә 78нче елда авылдагы чуалышлардан соң күчеп килдек. Нәрсә соң әле без монда урамда сөйләшеп торабыз? Әйдәгез, керегез әле», – диде ул тагын һәм капканы иңләй ачып җибәрде. Ишек алдына кергәч, мөһаҗирләр үзләрен әйтерсең лә яңадан туган илләренә кайткандай хис иттеләр. Монда бөтен нәрсә Казан артындагы бай йортларны шул кадәр хәтерләтеп тора иде ки, әгәр капкадан Гафият хаҗи урынына Сабирҗан мәзин яки Шәмси мулла килеп чыкса, мөһаҗирләр моңа һич тә гаҗәпләнмәгән булырлар иде. Ишек алдының түрендә таза бүрәнәләрдән салынган кара-каршы ике йорт. Аларның һәр кайсы өй алды һәм берничә басмалы болдыр баскычы белән икегә бүленгән. Бары тәрәзәләргә генә мондагы гадәт буенча рәшәткәләр куелган. Ләкин ул рәшәткәләр шул кадәр пөхтә һәм матур итеп ясалган ки, йортның гомуми күренеше алардан бозылмый гына түгел, киресенчә, тагын да күркәмрәк булып тоела иде. Ишек алдында хәтта шалаш сыман очлы түбәле баз өсте дә күренә, тик анда кар белән боз гына юк иде бугай. Шулай ук монда сарай, келәт, амбарлар һәм башка шундый хуҗалык корылмалары, хәтта мунча да бар иде. Лапас астында тарантас һәм чөйләргә элеп куелган дирбияләр күренә. Ишек алды уртасында буралы кое. Кыскасы монда Мәүлә кылының Сабирҗан мәзин яки Шәмси мулла йортындагыча һәммә нәрсә күркәм һәм җитеш иде. Ишек алдындагы каралты кура белән таныштырып чыккач, хуҗа кеше кунакларны өйгә керергә чакырды. «Әйдәгез, рәхим итеп өйгә керегез әле. Туган ил яңалыкларын сөйләшеп, бераз утырып алырбыз ичмасам. Югыйсә андагы яңалыкларны безгә бик сирәк ишетергә туры килә. Ипи тоз дигәндәй, бераз тамак ялгап та алырсыз». Әйрләр янында алъяпкычының итәк почмагы белән йөзен каплаган килеш ишек алдын тамаша кылып торган Саҗидәгә ул аерым әйтте. «Бар килен, хатыннар ягына уз. Шунда Алла биргән ризыктан авыз итәрсең», – диде. Саҗидә бу йортка инде 1000 мәртәбә кереп чыгып йөргән кешедәй ышанычлы, кыю адымнар белән өй алдына узды да, тәрәзәләре ишек алдына карап торган кара өйнең ишеген ачты. Хаҗи исә ирләрне ияртеп ак өйгә керде. Монда да ишек алдындагыча бөтен нәрсә туган илне хәтерләтеп тора иде. Менә чәчәкле келәм җәелгән зур сәке,
Сәкенең түр почмагында берсе өстенә берсе өелеп куелган ястык, мендәрләр тавы калкып тора. Стена буйларында тышлары төрле төстәге тукыма кисәкләреннән корама сыман чуарлап тегелгән йомшак көрпәләр. Матча бүрәнәсе чачаклы тасмалар белән бизәлгән, тәрәзәләрдә чуклы пәрдәләр, стеналар буйлап төрле зурлыктагы шүрлекләр тезелеп киткән. Аларның берсендә төрле калынлыктагы догалы китаплары һәм Коръән ята. Икенчесендә төреп куелган тар иңле келәм намазлыклар күренә. Янәшәдә үк агач чөйләрдә хөрмәт эшләрен һәм изге Мәрьям ананың яшь бөртекләрен җепкә тезеп ясаган тәсбихлар. Тәрәзә стенага бармак калынлыгы зур көзге һәм суга торган герле сәгать эленгән. Икенче бер почмакта асылма бауда кызыл башлы, бизәкле чачаклы сөлгеләр, тастымаллар. Стеналарда шулай ук кара пыялага алтын белән искиткеч матур итеп язылган һәм Мәккә, Мәдинә шәһәрләренең изге урыннары төшерелгән шамаилләрне дә күрергә була. Ишек янындарак чигүле ашъяулык җәйгән кечерәк кенә өстәл. Аның өстендә горуранә бер кыяфәттә яшел калпаклы һәм зур куыклы лампа кукраеп утыра. Янәшәсендә кара савыты, каурый каләм һәм төймәләре тәмам шомарып, ялтырап беткән чут. Аппак итеп акшарланган мич аралыгында идәндә җизләгән белән шундый ук җиз комган тора. Һәм алар өстендә мич күкрәгенә тартылган бауга тагын бер кызыл башлы кижүле сөлге эленгән. Кыскасы, өйдәге һәммә нәрсәдән пөхтәлек һәм тәртип күренеп тора иде. Кулны битне юып сөртенгәч, кунаклар хуҗаның кушуы буенча аякларны бөкләп сәкегә менеп утырыштылар. Ул арада сәке уртасына шакмаклы ашъяулык җәелде. Аның өстенә чуар бизәкле һәм төрле ризык сый, тәлинкә чынаяклар белән тулы зур поднос килеп утырды. Бүлмә эченә шундук борыннарны рәхәт кытыклап кәрәзле бал исе, каймактай куе җылы сөт исе таралды. Кыштабакка түбәләмә телемләп туралган, мамыктай күпреп пешкән бодай күмәче. Сәке йөзлегендәге икенче бер кечкенә җиз подноста күңелне җырлап утырган зур җиз самавар. Булар һәммәсе дә авылдан чыгып киткәннән бирле туйганчы чәй ичү, туйганчы ипи ашау мөмкинлегеннән дә мәхрүм булган мөхаҗирләр өчен гадәттән тыш бер зур сый-хөрмәт булып тоелды. Алар артык кыстатып тормыйча гына табындагы ризыкларны тәмләп ашарга керештеләр. Гафият хаҗи үзен бик кунакчыл тотты. Һәр кайсына ихтирамлы, игътибарлы булды, ачык чырай күрсәтте. Ни өчен дисәң, ул әле үз кунакларын белеп, танып бетермәгән. Алар арасында кайсысының киләчәктә үзенә көндәш, кайсысының батрак, эшче буласын шәйли алмаган иде. Шуңа күрә ул кунакларының һәммәсенең күңелендә үзе турында җылы фикер калуын теләде һәм шаярта көлә аларны табындагы ризыклар белән сыйларга тырышты. Хәтта чәй эчелеп бетеп, кунаклар китәргә дип табыннан кузгалгач та, Гафият хаҗи аларны җибәрергә ашыкмады. «Сез бит минем өчен иң кадерле кунаклар. Әйдәгез булмаса кунак алыгыз», – диде. «Инде кич тә җиткән, кайтыр юлны саташтыруыгыз да бар». Сәкедән чәй табыны җыеп алынгач, яңадан дусларча әңгәмә, тегене-моны сөйләшү башланып китте. Хаҗи үзенең кардәш ырулары турында, таныш-белеш бай умартачылар, мәзин муллалар турында сораштырды. Аларның сәүдәләре ничек бара, кайсысы байыган, кайсысы бөлгән, базарларга нинди товарлар чыгаралар, бәһәләре ничек. Кунаклар белгән кадәренчә хаҗиның һәммә сорауларына да җавап бирергә тырыштылар. Һәм бер очтан авылдагы соңгы фаҗигале хәлләрне дә сөйләп бирделәр. Халык санын алу вакыйгасы белән бәйле крестьян чуалышлары, алпавыт утарын талау, становой белән стражникларны үтерү, моның өчен соңыннан кешеләрнең нинди җәзага дучар булулары, ахырда авылга обжор командасы килеп төшеп, кыш буе халык җилкәсен кимереп ятулары һәм ниһаять артык түзәрлекләре калмаган крестьяннарның бәхет эзләп хәлифә җиренә күчеп китәргә карар кылулары, булар барысы да энәсеннән җебенә кадәр тагын бер кат сөйләнеп чыгылды. Аллаһы Тәгалә монда да рәхим шәфкатеннән ташламас. Күптән күчеп киләсе иде инде сезгә. Мөэмин мөселманнарга кафир илендә яшәү болай да килешә торган эш түгел. Мөселман кешегә хәлифә җирендә яшәү ләземдер. Минем иркемдә, ихтыярымда булса, мин һәммәгезне дә бире күчереп бетерер идем, диде хаҗи.
Үз нәүбәтләрендә кунаклар да хуҗаның һәм авылдагы башка татарларның монда кайчан һәм ни өчен күчеп килүләре, килгән шәпкә тормышны ничек башлап җибәрүләре турында кызыксындылар. Гафият хаҗи кыстатып тормады. Көйләп, вәземләп, әкрен генә сөйләргә кереште. 1878 сәнәдә, диде ул. Безнең тирәләрдә дә сездәге сыманрак шомлы хәбәрләр таралган иде. Имеш, урыс чиркәүләрен тәрбияләп тотар өчен барлык мөселманнарга өстәмә салым ясаклар салыначак. Халык билгеле шомланып куркуга калды. Халыкны тынычландырыр өчен Казан губернаторы үзе авыл борынча халыкка тал чыбыгы ашатып йөрде. Без дә ул чакта сезнең шикелле патшага, аның олуг түрәләренә хат, шикаятьләр язып җибәрдек, әмма ләкин моңардан бернинди файда да чыкмады. Шуннан соң ни хәл итмәк кирәк? Уйлаштык, киңәштек тә, Төркиягә күчендек тә киттек. Аллага шөкер, күчеп килгәнебезгә үкенмибез, барыбыз да канәгать. Ни әйтсәң дә, дин кардәшләребез арасында торабыз. Тормыш та кәфер илендә яшәүгә караганда күп мәртәбәләр әйбәтрәк. Хусусан менә мине генә алып карыйк. Йортым җирем бар дигәндәй, басуларымда бодай, арпаларым күпереп үсеп утыра. Кечерәк кенә тегермән дә кырып куйдым. Һич кымачау итүче юк. Ходайның биргәненә шөкер, тыныч кына, имин генә яшәп ятам менә. Аннары мондагы җирнең туфрагы нинди туфрагы? Аллаһы Тәгалә андый җирне һәркемгә насыйп итсен. Гаҗәеп уңдырышлы туфрак. Кадап куйган коры тәртәң дә үсеп китә торган. Үзе иркен, үзе киң. Күпме телисең, шул хәтле җирне сөреп чәч, һәммәсенә җитәрлек. Тик беренче вакытларында бераз азаплануын. Атсыз булгачыннан бөтен җирне китмән белән эшкәртергә туры килде. Алай бик кыен бит ул. Шулай да Хода рәхмәтедер инде. Анда да җаен таптым. Бер вакыт шулай орлыклык бәрәңге алып кайтырга дип, мине Македония дигән җиргә җибәргәннәр иде. Шунда күреп кайттым. Болгарлар җирне үгезгә җигелгән сабан белән сөрәләр икән. Мәйтәм, мин алардан ким-хур кешемени? Шулай итеп, мин дә Австрия дигән мәмләкәттән үземә сабаннар кайтарттым. Инде менә хуҗалыгымда 2 тимер сабан белән 2 пар үгезем бар. Эшләр ярыйсы гына, авырлыксыз гына бара, Аллага шөкер. Аннары менә без килгәнче бәрәңгене дә монда һичкем утыртмаган икән. Ә хәзер безнең җиңел кулдан ул шундый таралып китте, бая гидае дигәндәй, һәммәсе бәрәңге утыртырга тырыша. Менә ничек була бит ул, дускайларым. Әгәренки әдәм баласы һәр эшкә тәмам хәстәренә керешеп, акыл белән тотына икән, аңа инде берни куркыныч түгел. Әйтик, юллар бик яман булганлыктан атның монда бөтенләй хаҗәте юк. Шулай да мин үземдә булдырдым. Ни дисәң дә, татар бит мин. Аты булмаса, татар кешесе үзен ыштансыз кебек сизә бит ул. Әнә хәзер ата арбасы эшсез тик ята, бары күз ялы өчен генә. Берәр нәмәрсәкәйне ташырга, күчерергә кирәк икән, ишәккә төйисең дә китәсең. Кире беткән дигән яманаты булса да бик чыдам. Түзем хайван ул. Бер нинди яман юлга исе китми аның. Ә җирне без сабанга үгезләр җигеп сөрәбез. Сабан керә алмаган урыннарны исә китмәннәр белән эшкәртәбез. Аллага шөкер, эшкә атлыгып торучылар җитәрлек. Кай ара фәкыйрьрәк якташларыбыз булыша, кайчакны тамак ялы өчен төрекләр килеп эшләшә. Без инде билгеле күбрәк үз якташларыбызны, татарларны ялларга тырышабыз. Ичмасам, аларга файда булсын дибез. Садака иганәләр җыештыргалап, әнә бәләкәй генә бер мәчет тә салдырып куйдык. Үзебезнең муллабыз да бар, буш вакытларында балаларыбызга дин сабагы укыта. Үзем көй мөхтәре булып хезмәт итәм, безнеңчә әйтсәк, староста сымаграк кеше. Хезмәте алай күп түгел, шулай да ара-тирә тегесен-монсын дигәндәй күзәтеп караштырып торырга туры килә. Үсеп җиткән 2 улым белән кызым бар. Кызым инде кияүдә, бер татар сәүдәгәренә чыкты. Хәзер иске шәһәрдә торалар. Олы улым Коньяда мәймур, ягъни чиновник булып хезмәт итә. Кечесе әле укуын тәмамламаган, Истанбулда гыйлем истәп йөри. Йортта эшче куллар җитешмәү сәбәпле һәр елны 2-3 кеше яллап тотам. Ара-тирә көнлекчеләр дә килеп булышкалый.
Менә шулай көн күреп ятабыз инде әкрен генә, Хода рәхмәте белән. Хуҗа белән кунаклар гәпне татар телендә алып барганлыктан, Гарифның тылмачлык ярдәме кирәк булмады. Ул сүзгә бөтенләй диярлек катышмыйча, мыек астыннан гына көлемсерәп, бер читтә шым гына тыңлап утырды. Оста ялганлый да соң картлач, дип уйлады ул үз алдына. Кунакларның берсе сагаеп кына сорап куйды. Хаҗи абзый, тик менә авылыгыз гына ничектер фәкыйрь күренә. Таза йортларны бармак белән генә санарлык. Күп булса 3-4 булыр. Нигә алай ул? Фәкыйрлек тә Аллаһы Тәгаләдән килә бит, җаныкаем, диде Хаҗи аптырап калмыйча. Әгәр фәкыйрлек булмаса, Аллаһы Тәгалә биргән байлык та күзгә күренмәс иде. Бәхет һавадагы очар кош шикелле ул. Аның кайчан һәм кемнең өй түбәсенә төшеп кунасын алдан белеп булмый. Аллаһы Тәгалә үзенең һәр бәндәсенә кайчан тели, шунда рәхим шәфкатен иңдерүе мөмкин. Бер-береңнән көнләшү һич тә ярый торган эш түгел ул. Монда да фәкыйрь яшәүчеләр бар-барын, әмма алар зарланмыйлар. Чөнки аларның тормышы тыныч, беркем дә аларны мазасызламый, берәү дә диннәренә тими. Анысы шулайдыр инде шулайын, Хаҗи абзый. Ул хакта бәхәс итмибез. Тик менә ни өчен халыкның күпчелеге үз тормышын җайлый алмый азаплана икән дим. Сәбәбе нидән икән шуның? Хак сүз сөйлисең, улым, хак сүз. Әйе, күпләр әлегәчә фәкыйрьлектә газап чигә. Әмма ләкин моңа алар үзләре гаепле түгел микән соң? Шәт үзең дә беләсеңдер. Аллаһы Тәгалә үз бәндәләренә төрле юллар күрсәткән. Ә шул юлларның кайсысыннан китәргә, анысын инде һәр кеше үз белдегенчә сайлый. Менә хусусан бу очракта да шул хәл. Безнең фәкыйрь якташларыбыз баштук дөрес юлдан китмәделәр. Күченеп китәр алдыннан монда үзләре өчен бөтенесе дә әзерләнеп куелган дип уйладылар. Гамәлдә нәрсә килеп чыкты? Һәммә нәрсәне тир түгеп яулап алырга кирәк булды. Ә алар тегеләй дә булай, я кояш артык каты кыздыра, я җире туфрагы яман, я кешеләре сөйкемсез. Килгән көннән башлап гел шулай зарланыша башладылар. Имеш, балчык өй ошамый, бүрәнә өй кирәк. Имеш, китмән белән җир эшкәртү кыен. Ишәкне күрергә дә теләмәделәр. Ат та арба, сука да тырма бир аларга. Менә шулай сайлана-сайлана зарланышып йөрделәр дә уңай вакытны уздырып та җибәрделәр. Кыш җиткәч карыйсың, ни торыр җирләре юк, ни ашар ипиләре юк. Ә язга чыкканда тегеләрнең китмән сатып алырлык акчалары да калмаган. Һәммәсен ашау-ичүгә сарыф итеп бетергәннәр. Бөтен бәла-каза, бәхетсезлекләр менә шуннан башланды да инде. Әлегәчә чүпрәк куышларында интегеп яшиләр мескеннәр. Бездән үрнәк алган булсалар соң. Без монда килеп төшкәч тә иң башлап торыр урын кайгыртырга керештек. Балчык изеп саман йортлар корып куйдык, аннары кулга китмән тотып җир сөрергә ябырылдык. Оят тоелса да ишәккә атланып, барасы җиребезгә бардык, алып кайтасы әйберләребезне алып кайттык. Шулай үзебезнең кул көчедә Хода рәхмәте белән мул тормышка ирештек. Хезмәт иткән, морадына җиткән дигәндәй, Аллаһы Тәгалә эшләгән әдәмнең хезмәтен бер кайчан да буш калдырмый. Ә ялкау иренчәкләр алма пеш, авызыма төш дип тик яттылар. Каян килгәндер аларга ул ялкаулык хастасы. Әлегәчә шуны аңлый алмыйм. Югыйсә туган илдә чакта ярыйсы гына тырыш кебекләр иде бит. Ә монда үч иткәндәй кылда кыймылдатырга иренделәр. Бер заман үзем аякка баскач, мин буларга ярдәм итәргә уйладым. Әле монысына, әле тегесенә орлыклык бодай, бәрәңге өләшеп чыктым. Мәгезме әйтәм, алыгыз да әйбәтләп чәчегез, утыртыгыз, дим. Тәрбияләп үстерегез, дим. Көзен Алла боерса, җыган уңышыгыздан түләрсез әле, дим. Сездән күп сорамам, бермә-бер бирсәгез, шуңа канәгать булырмын, дим. Шуннан ни булды дисез? Орлыклык бодай бәрәңгене алдылар да, ризыкка тоттылар да бетерделәр булар. Нәрсә дисең инде аларга? Мин чәчәргә дип үзләренә яхшы булсын дип орлык бирәм. Ә алар әнә нишлиләр? Аннары үзләре тамак ялы өчен миңа эшкә ялланалар. Ә үз хуҗалыкларын бар дип тә белмиләр. Шулай үз-үзен мактап, башкаларны яманлап, Гафият хаҗи сайрады да сайрады. Кунаклар исә аның сүзләрен нихәтлегенә бирелеп тыңласалар да, әйләнә-тирәдәге фәкыйрьлекнең төп сәбәпләренә әле дә булса төшенә алмыйлар иде. Нәрсәдер бик сәер сүзләр сөйли әле бу карт.
дип уйланып утырдылар алар, аптырашта калып. Бөтен бер авылга нибары 3-4 эшчән, тырыш кеше табылсын имеш. Калганнары янәсе барысы да ялкаулар, үз хуҗалыкларын аякка бастыру турында уйлап та карамыйлар. Булай булуы мөмкинме соң? Юк. Хаҗи монда нәрсәнедер әйтеп бетерми шикелле. Бер читтә әңгәмә барышын тын гына күзәтеп утырган Гариф исә, Гафият хаҗиның хәйләкәрлекләре турында шактый хәбәрдар булса да, дәшмичәрәк калуны артыграк күрде. Ул арада кунакларның берсе хаҗидан: «Сезнең белән бергә монда күпме кеше күчеп килгән иде соң?» – дип сорады. Җан башыннан исәпләгәндә бер 500ләп. 100 йорт хуҗалык чамасы. Тик килгән халыкның һәммәсе дә җирләшә алмады. Кайсы берләре кире табан ялтыратты, иманнары нык булмады. Кыенлыктан эштән куркып, тәртәне кире бордылар да туган илдә калган бәхетләре артыннан кайтып киттеләр. Тик Алла каргаган булса кирәк үзләрен. Берсе дә кайтып җитә алмаган. Кайсы ваба авыруыннан, кайсы бизгәктән юлда гүр иясе булган. Ә кайберләре Истанбулда, Измирдә, Әдернәдә тоткарланып, ахырда шунда торып калганнар. Имеш-мимешләргә караганда берсе дә бәхеткә ирешә алмаган ди. Әҗәл дигән нәрсә монда да һәр пычмак сайын сагалап тора бит. Бу илнең һавасы яманның да яманы. Җәен түзеп булгысыз эссе, ә кышын юеш бер туктаусыз яңгыр коя. Бизгәктән котылмак һич чара юк, бигрәк тә фәкыйрьләргә. Күбесе шуннан үлеп тә китә. Тәкъдирдә шулай язылгандыр инде, бер нишләп тә булмый. Хәзер авылда нибарысы 40лап хуҗалык калды. Җан башы белән 100 кеше чамасы. Кара өйдә Гафият хаҗиның өлкән хатыны белән Саҗидә арасында да очы-кырые күренмәгән әңгәмә башланып киткән иде. Саҗидә хуҗа хатынга сораулар яудырып, аның гыйбрәтле һәм озын-озын җавапларын бирелеп тыңлады. Һәм киләчәктә үз тормышларын корган вакытта файдалы булырдай нәрсәләрне исендә калдырырга тырышты. Бүлмәдә алардан башка тагын Гафият хаҗиның кеше җәмәгате, төскә биткә чибәр һәм бөтенләй япь-яшь чырайлы төрек хатыны да бар иде. Ул үзенең өстенә татар хатыннарыдай вак-вак бал итәкле, киң, күпермә җиңле тар гына күлмәк кигән, толымлап үрелгән озын кара чәчләренә чулпылар таккан. Аның моңсу күзләренә караганда, ул үз өстенә кигән бу ят киемне дә, мондагы йорт-җир җиһазларын һәм кешеләрне дә бик үк өнәп бетерми шикелле. Идәндә мыш-мыш үрмәләп йөргән яшь баласына эш аралаш күзе төшкәндә генә аның йөзе ничектер дәррәү яктырып китә. Авыз читләренә сөйкемле елмаю җәелә. Кеше хатын савыт-саба юа иде. Кинәт аның кулындагы савыт-сабадан нәрсәдер чыныякмы, тәлинкәме ычкынып китте дә идәнгә төшеп челпәрәмә килде. Саҗидә белән нәрсә турындадыр бик мавыгып сөйләшеп утырган өлкән хатын башлаган сүзен дә әйтеп бетермичә, йодрыкларын йомарлап көндәше өстенә ташланды. Ах, харап итте бит чынякны төрек калдыгы, эшнең һич рәтен белеп эшләмәс шул. Я күзен чыкканмы әллә, иң яратып эчә торган чиниягымны ватты бит черегән кул. Моның өчен кулыңны чабып өссәң дә аз сиңа. Идәндә уйнап йөргән сабый куркудан кычкырып елап җибәрде. Яшь хатында коты алынып, акырынып җикеренеп үз өстенә килгән карчыкка таба зур булып ачылган чым кара күзләрен томырайтты. Карчык әйткән сүзләрнең мәгънәсенә төшенмәсә дә, каты тавышы һәм һавада айкалып йөргән йодрыклары буенча ул эшнең кая таба барганлыгын аңлап алган иде инде. Карчык бусарынып кычкырудан бик озак туктамады. Өйдә кунак кеше булмаса, ул бәлкем кычкырынып кына да калмас, йодрыгын да эшкә җиккән булыр иде. Әммә бүлмәдә Саҗидә барлыгы аны бер кадәр тыелырга мәҗбүр итте. Ачулы мыгырданган хәлдә ул мич арасыннан себерке тартып чыгарды да идәндәге чынаяк ватыкларын себерергә тотынды. Ә яшь ана сабыен кулына күтәреп шыпырт кына бүлмәдән чыгып китте. Бу тамашаны дәшми генә күзәтеп утырган Саҗидәнең күз алдына шундук Хәтирә килеп басты. Ходаем, үзеңнең көндәшеңгә шундый убырлы карчыктай булырга язмасын. Ничек сабыры җитә икән ул мискеннең. Хәер, кеше хатыннарның һәммәсе өстенә төшә торган язмыш инде бу. Бездә дә шулай, аларда да. Барлык ирләр шулай итә. Хуҗалыкта бушка эшләүче артык кеше булсын дип, икенче хатынга, өченчегә, дүртенчегә өйләнергә тырыша. Ә менә мин үз иремне Хәтирәгә
гаиләдә бала булсын өчен генә өйләндердем. Без Хәтирә белән апалы-сеңелле ике туган кебек тату тордык. Безнең ише дус яшәүчеләр дөньяда бөтенләй юктыр бәлкем, дип уйланды ул, ничектер үзе өчен сөенгәндәй. Ул арада ишек алдында ирләрнең сөйләшү тавышлары ишетелде дә, Саҗидә алар янына чыкты. Ишек алдында зур бер төркем булып, сәләмә киемле, тәннәрендә чыкмаган җаннары гына калган, ябык, саргайган йөзле карт-корылар җыелып тора иде. Баскычта Саҗидә күренүгә, карчыклар һәммәсе дә аның янына ташланды. Исән-сау гына килеп җиттегезме, кызым? Кая әле, сөйләле, туган илдә тормышлар ничек? Җыен сабан туйлары әле дә буламы? Өмә ясыйлармы? Печән өсте, уракка төшкән вакытлар ничек үтә, күңеллеме? Кызлар әле дә киндер тукмаклыйлармы? Егетләр ничек, элеккечә һаман гармон уйнап, урам әйләнеп йөриләрме? Туган үскән җирләрне сагынудан саргаеп беттек инде. Көн күрүе бик читен монда. Җыр җырлауның нәрсә икәнен дә белмибез. Саҗидәнең йөрәген авырттырып, нидер чәнчеп алгандай булды. Кем белә, бәлкем аңа да киләчәктә шулай сабан туй, җыеннарны, аулак өйләрне, моңлы гармон тавышларын сагынып, туган үскән илне искә төшерергә туры килер. Шуңа күрә ул, карчыкларның эчке кичерешләрен бөтен күңеле белән аңлап, аларга һәммәсе турында да вагы-төягенәчә сөйләргә тырышты һәм сорауларына бик теләп җавап бирде. Өстәвенә Саҗидә белән карчыклар бер тирә авыл кешеләре дә икән. Шуңа күрә аларның анда бик күп уртак танышлары да табылды. Саҗидә шул таныш-белешләр арасында кайсысының авыр язмышка дучар булуын, кайсысының дөнья авырлыкларын җиңеп, мул тормышка, бәхеткә ирешүен, баюын сөйләде. Авыр язмышка дучар булганнарын кызганып, баючыларын мактап телгә алды. Шулай ук үлем җитем турында да сүз булды. Карчыклар үзләренә туган тиешле кешеләрдән яки дус ишләрдән кайберсенең дөнья куюын ишетеп, балавыз сыгып алдылар һәм үлгәннәр арвахына атап дугалар кылдылар. Бу сөйләшү алар күңелендә үткәннең онытылган хатирәләрен яңадан тергезде. Балачактан ук таныш басу кырлар, шау чәчәкле яшел болыннар, җиләк, чикләвекләр җыеп йөргән калын урманнар, гәрәбәдәй саф сулы чишмәләр, булар һәммәсе дә тагын бер кат аларның күз алдыннан үтте һәм сулган йөзләрен җанландырып җибәргәндәй булды. Ләкин шул ук вакытта бу кадерле үткәнне бер кайчанда кире кайтарып булмаслыгын алар инде бик яхшы аңлыйлар иде. Әйе, аларга инде бүтән бер кайчанда шау чәчәккә күмелгән шымырт агачларына сокланып карарга, яисә көзнең беренче салкыннарыннан куе кызгылт төскә кергән итләш-миләш тәлгәшләрен өзәргә туры килмәячәк. Кышка авылның көрт баскан урамнарыннан шыгыр-шыгыр басып үтәргә дә насыйп булмаячак. Булар барысы да хәзер бик еракта, бөтенләй икенче дөньяда шикелле. Кояш баеп авыл өстенә караңгылык иңә башлады. Ә ишек алдына җыйналган кешеләр әле һаман таралышырга уйламыйлар иде. Һәр кайсының әйтелмәгән сере яки соравы бар кебек. Алар кунакларны уртага алып, әңгәмәне куертканнан-куерта баралар. Күз яшьләрен дә яшереп тормастан, йылый-йылый кәфер илен ташлап китүләре өчен үкенүләрен әйтергә ашыгалар иде. Әңгәмәнең болай озакка сузылуы Гафият хаҗины сагаерга мәҗбүр итте. Баягынак кына мондагы тормышны мактап, үзе сөйләгән матур сүзләренең кунаклар күңелендә калдырган тәэсире кими төшмәгәе дип курыкты ул. Һәм шул сәбәпле карт-корыларны тизрәк өйләренә озатырга ашыкты. Ярар, сөйләштегез, аңлаштыгыз. Әнә төн якынлашып килә инде. Кунакларның ятып ял итәселәре дә бар. Сөйләшергә өлгерерсез әле. Вакытыгыз күп булыр. Авыл кешеләре теләр-теләмәс кенә таралыша башладылар. Алар артыннан капканы бикләп куйгач, Гафият хаҗи кунакларны яңадан өйгә алып керде. Һәм тагын бер мәртәбә чәй белән сыйлады да, йоклар өчен аларга сәкедән буш урын күрсәтте. Үзе ул карт хатыны янына чоланга чыгып ятты. Саҗидәне исә кеше хатын янына урнаштырдылар. Ул йоклаган җиреннән бер торып, бер ятып, төне буе диярлек яшь терек хатынының елак баласын сагалап чыкты. Иртәгесен таңнан торып, бодай кыймагы белән чәй эчтеләр дә кайтырга җыена башладылар. Гафият хаҗи кунакларны озата чыгып, һәрберсенә: "Андый-мондый кыенлыклар мазар туса, туп-туры миңа килегез", дип үгет-нәсихәт биреп калды. "Бодай, бәрәңге ише нәрсәләр миндә һәр вакыт табылыр.
Кирәгенчә алып торырсыз. Сез якташларыма бәһане кыйбат куймам. Көн кызу булырга чамалы иде. Офык читеннән аяз күк йөзенә таба әкрен генә зур утлы шардай түгәрәк кояш күтәрелеп килә иде. Мөһаҗирләр Гафият хаҗи белән кул биреп саубуллаштылар да кайтыр юлга чыктылар. Авыл читендәге кыйшык өй куышларының берсе яныннан узганда, аларга камыш чыпта үреп утыручы бер татар карты очрады. Җиңнәре аерылып, якасы белән аркасы гына калган күлмәк, тез башлары бүселгән кирле ыштан кигән һәм башына иске фәснеме, түбәтәйнеме хәтерләткән ниндидер бер сәер кәпәш каплап куйган бу карт мусафирларга ифрат дәрәҗәдә кызганыч булып тоелды. Аның кием йыртыкларыннан бетчә чуан баскан шәрә тәне күренеп тора. Ярым сукыр күзләреннән бер үзлексез яшь ага иде. Салынкы ирен, тешсез авыз. Юлчылар туктап картка сәлам бирделәр. Тегесе башын күтәрмичә генә исәнләште дә яңадан үз эшенә чумды. Нәрсә эшләп ятасыз, бабай? Күрмисезмени, камыш намазлык үрәм, диде карт ачулы гына. Байлар өчен. Укыган намазлары Аллага тизрәк барып ирешсен дим. Күпме түлиләр соң алар бер намазлыкка? Көненә күпме акча төшерәсең? Шабата тукып караган кеше белә инде безнең эштә күпме акча төшерәсен. Көн өзен баш күтәрми үреп утырсаң да, акчасы бер көнлек ризыкка чак җитә. Монда сатып алучылар юк, калага илтеп сатарга туры килә. Ә син, бабай, ник иген икмисең? Иген иксәң, файдалырак булыр иде бит. Ә җирне ничек эшкәртмәк кирәк? Сабанга үземә җигелергәмени? Хәзер иген игү турында уйларга соң инде. Ярар, хәзер соң да булсын. Ә элегрәк килгән шәпкә, ни өчен җир эшенә тотынмадыгыз? Эх, улым, ничек кенә тотындык әле. Көне-төне шабыр тиргә батып эшләдек. Бер тырышу гына җитми икән шул. Ничек инде ул алай? Тырышкан ташка кадак каккан дигәндәй, әнә Гафият хаҗи тырыша-тырмаша торгач байып ук киткән бит. Ул байыр, шуның өчен Гафият хаҗи да ул. Ә син аңардан сорап карамадыңмы? Монда килгәндә аның күпме акчасы булды икән? 3000 акча белән килде ул монда, беләсең килсә. Шундый акча булса, без дә шәт бу көнгә калмаган булыр идек. Авылдан чыгып киткәндә, минем йорт-җир әйберләрем сатудан нибары 200 тәңкә чамасы акчам җыелды. Ул 200 белән кая бармак кирәк? 100 юл чыгымнарына тотылды, ә калган 100 ашау-ичүгә кереп бетте. Йорт салыр идең, ашарга калмый. Чәчү орлыгы алыр идең, тагын ишәксез каласың. Менә шулай кайсын ничек эшлим икән дип баш ватып маташкан арада, акча соңгы тиененә тикле тотылды да бетте. Без ярлы ябагайның тәкъдиренә шулай язылгандыр инде, күрәсең. Алдан ук булай буласын белгән булсак, без монда аяк та атламаган булыр идек. Фәкыйрь кешегә аңа кайда гомер итсә дә барыбер. Әнә байлар сайлансыннар. Акчалары булгач, аларга хәлифә җирендә дә рәхәт, кәфер җирендә дә начар түгел. Ә безнең ишегә яманнан башканы өмет итәргә ярамый. Бары әҗәлеңне генә көтәргә кала. Ә биредә җир әйбәтме соң, бабай? Җирнең әйбәтлегеннән сиңа ни файда? Шәшәр ырлыгың булмагач, кемгә хаҗәт ул җир? Акчасыз монда бернишләп булмый. Юллар юк, эш юк, ашарга юк. Бу байлык белән ни кылмак буласың? Картның сүзләре авылның шундый фәкыйрь тормышта яшәү сәбәпләрен бер юлы ачыклап җибәргәндәй булды. Әйе шул, бөтен нәрсәне монда акча хәл итә. Әнә шуңа күрә дә акчалы берничә кеше генә аякка баса алган да инде. Мөһаҗирләр күңелләреннән шундый уйлар кичереп, карт янында буйыгып басып тордылар. Менә бит ул ничек. 3000-не кесәсенә салып килгән Гафият хаҗи җиңел генә үз тормышын җайлый алган. Ә ярлы ябагай монда килгәч, соңгы тиеннәрен дә югалтканнар, дип куйды берәүсе, күңелсез тынлыкны бозып. Бабай дөрес әйтә. Бай кешегә аңа кайда да яхшы, аны акча яшәтә.
Ә менә фәкыйрь кеше кая гына күчеп китмәсен, кара сакалы аның артыннан калмый ияреп йөри. Сабирҗан мәзин яисә Гыймади карт монда күчеп килсеннәр әле, шундук байый башлаячаклар. Ә без фәкыйрьләргә барыбер рәт чыкмаячак. Әйе, безгә монда гомер итү шактый кыен булачак, анысы хак. Авылны ташлап китеп ялгыш эшләдек ахрысы. Берәр илче маза җибәреп, иң башлап безгә мондагы тормыш хәлләрен белешергә кирәк булган. Татарның акылы төштән соң дип юкка әйтмиләр ич, диде Сафа, аянычлы көлемсерәп. Бары Саҗидә генә андый ук өметсезлеккә бирелмәгән иде булса кирәк. Ягез әйтегез, нинди ирләр инде сез, диде ул юлдашларын уялтып. Әле һич кайсыгызның эшкә тотынганы юк, ә инде борыннарыгызны салындырып та өлгердегез. Без бит монда кемнең ничек яшәгәнен күрергә дип кенә килдек. Хәзер менә һәммәсен дә күреп белдек инде. Шуңардан чыгып, без үз тормышыбызны яхшырак итеп корырга, бүтәннәр эшләгән ялгышларны кабатламаска тиеш. Монда күчеп килүебез өчен кайгырышып утырудан хәзер файда юк. Без бит һәммәбез дә таза сау кешеләр, эштән курыкмыйбыз. Аллага тапшырып әйдәгез, эшкә башлыйк. Саҗидә бу сүзләрне шундый ышаныч белән, тәэсирле итеп әйтте ки, ирләрнең шундук күңелләре күтәрелде. Чыннан да, тормышны җайлау иң беренче нәүбәттә аларның үзләренә, үз теләк дәрманнарына бәйле түгелме соң? Палас тукучы татар карты белән ягымлы сүзләр әйтешеп саубуллашкач, мөһаҗирләр күтәренке күңел белән юлларын дәвам иттеләр. Һәм озакламый үзләренең авылдашлары җәйләү булып урнашкан үзәнлеккә кайтып җиттеләр. Озак кайтмый торуларына борчыла башлаган иптәшләре аларны инде эзли чыгарга әзерләнгәннәр иде. Мәхмүд Галәү. Мөхаҗирләр. Егерменче бүлек. Күрше авылдан күреп белеп кайткан гыйбрәтләр Мәүлә кылы мөхаҗирләрен зур хафага салды. Алар яңадан шомланып, үзләренең мөшкел хәлләре, аянычлы язмышлары турында тагын үзара киңәш табыш итәргә керештеләр. Баштарак тар даирәдә, гаилә эчендә, күрше-күлән, дус-иш арасында гына башланган бу киңәш сөйләшүләр тора-бара киңәеп китеп, ахырда бөтен халык җыенына әверелде. Җыенда катнашучылар төрлесе төрле фикер йөртте. Берәүләр актак акчалар тотылып беткәнче дип, моннан тизрәк табан ялтыратырга һәм берәр җирдә көнлекче хезмәтенә ялланырга киңәш итте. Икенчеләре бөтенләй Төркиядән китүне, ягъни туган илгә кире кайтуны яклады. Өченчеләре сабыр булырга өндәде. Хәле без алай ук өметсез түгел, шушында тормыш кору җаен карарга кирәк диде. Бәхәс озакка сузылды. Кешеләрнең кычкырыша, тарткалаша, тамаклары карлыгып бетте. Ниһаять, җыенны иртәгә дәвам итәргә булып, йокларга яттылар. Күк йөзеннән айның көмеш нурлары сирпелә. Җир өстендә әле анда, әле монда таралышып утырган түмгәкләр сыман кеше гәүдәләре тәгәрәшеп ята. Берәү дә йокламый. Барысы да ачык күзләрен салкын күк йөзенә төбәгәннәр. Мидә ниндидер чуалчык фикерләр өермәсе бетерелә. Ул фикерләрнең башы да, соңы да юк шикелле. Алар черек җеп кебек төгәлләнер-төгәлләнмәс өзеләләр дә юкка чыгалар.
Ләкин озак та үтми, күңел төбеннән, давыллы диңгездә бер-бер артлы шаулап тәгәрәгән дулкыннар сыман, икенче төрле уйлар калкып чыга. Моңарчы икеләнү, шик-шөбһә ише борчуларга артык бирелми торган Саҗидә дә бу юлы нишләптер башкалар белән бергә шушы тынычсыз, каршылыклы уй-фикерләр диңгезендә адашып йөрде. Ул да, башкалар шикелле, үзе алдына килеп баскан башваткыч сорауларга җавап эзләде, ләкин җавап һаман табылмый иде. Вакыт уза, әнә инде таң да якынлашып килә, таңга кадәр ниндидер бер ачык фикергә килергә кирәк, һәм Саҗидә яңадан үзенең газаплы уйларына чума иде. Тагын шул сөйкемсез Мәүлә Колыга кире кайтырга микәнни? Әллә бүтән берәр җиргә күченеп китәргәме? Гариф шикелле батрак булып яллансаң ничек булыр? Әллә соң бер кая да китмәскә, шушында калып, авырлыгына ниенә карамыйча, кешечә рәтле тормыш корып караргамы? Әйтик, алар Сафа белән бергә мондагы кечерәк бер шәһәрдә урнашып калдылар ди. Саҗидәнең күзе алдына шундук шәһәрнең иң кырый урамында җирдән чак кына калкып торган бәләкәй өй килеп баскандай булды. Җыйнак кына, чиста гына бүлмә. Күз камаштыргыч ап-ак мич. Тәрәзә стеналарында баш-башлары кызыл белән чигелгән сөлге тастымаллар. Сафасы ниндидер эшкә кергән. Саҗидә үзе дә тик утырмый, каядыр барып, өйгә тегү-чигү эшләре алып кайта. Менә кич якынлаша, Сафа эштән кайтып керә. Саҗидә аңа аш-су әзерли, бәлешен, кабартмасын пешерә. Дусларча тегене-моны сөйләшә-сөйләшә ашыйлар, эчәләр. Аннары өйләнешкәннең беренче елындагы кебек күңелле, бәхетле, тыныч ял сәгатьләре башлана. Әйе, Сафа эш тапса шулай. Эш тапмаса. Аннары Сафаны солдат хезмәтенә алып, сугышка озату ихтималы да бар бит. Ул чакта Саҗидә нишләр? Чит-ят илдә, чит-ят кешеләр арасында бер ялгызы нишләр ул? Ярар, Сафасы эш тә тапсын ди, аны солдатка да алмасыннар ди. Ә Хәтирә ничек? Яшь бала ничек? Аларны монда алып килеп булырмы? Аларны алып килер өчен Мәүлә Колыга кем кайтыр да, юлга акча каян табарлар? Шул вакыт кинәт Саҗидә үзенең монда хәлифә җиренә килгәч очраткан якташларын күз алдына китерде. Менә Истанбулдагы базар ыгы-зыгысында чыра, яисә кабартма ише вак-төяк белән сату итеп көн күрүче татар хатыннары. Станция, вокзаллар янында хәер истәп торучы теләнчеләр. Алар гүя әле дә шулай, сеңер белән сөякләрдән генә оешкан, ябык кулларын узган барган кешегә таба сузып, тилмереп басып торалардыр кебек. Аларны исенә төшергәч, Саҗидә бөтен тәне гәүдәсе белән калтыранып куйды. Һәм үзенә үзе: "Юк, андый көнгә калырга язмасын", диде. Ә шулай да нишләргә соң? Кире борылып кайтып китәргә микәнни? Ярар, кайттылар да ди. Әлбәттә, аларны авылдан беркем дә кире куып җибәрмәячәк. Алар яңадан үз җирләренә утырып эшкә тотынырлар. Ару-талуны да, көнне-төнне дә белмичә, бөтен көчләрен куеп тырышып эшләрләр. Хезмәт куркытмый аларны, анысы турында борчылмаска мөмкин. Чыпта кап, киндер сугарлар, чабата тукырлар, кирәк икән көнлекче эшенә дә ялланырлар. Аллаһы Тәгалә тик тазалык-саулыктан гына мәхрүм итмәсен. Аннан карыйсың, йорты җире дә, аты сыеры да булыр. Ләкин менә туган тумача, Сафаның анасы Патый карчык, абыйсы Вафалар белән ничек торырлар икән? Кайту белән тагын көлү, мыскыллау, рәнҗетүләр, әллә нинди тузга язмаган гайбәтләр башланачак инде. Ярар, анысына да түзделәр ди. Гайбәт рәнҗетүләргә карамыйча, тырышып-тырмашып тормышны ярыйсы гына җайлап җибәрделәр ди. Ә шунда әйтик, тик томалдан гына тагын берәр төрле бәла-каза килеп чыкса, Фәхри, Таҗи белән булган шикелле, Сафаның да нахактан гына берәр бәхетсезлеккә очравы мөмкин бит. Ул чакта аны кем яклар? Һәм шушы шик-шөбһәләрнең барысына бер юлы җавап биргәндәй, Саҗидәнең колак төбендә Гафият хаҗиның карт хатына әйткән кисәтүле сүзләре яңгырады. Кире борылучылардан һичберсе туган илгә кайтып җитә алмаган. Һәммәсе дә кайсы кая сибелеп, диненнән язып, килмешәк эт кебек чит-ят җирдә торып калган. Саҗидәнең бөтен тәне чымырдап куйды. Юк, юк, авылга кире кайту турында уйларга да ярамый, диде ул үзенә үзе. Иң хәерлесе шушында калу.
шушы иксез-чиксез Анадолу сахрасында тырмашып яту. Безнең ише ярлы ябагайга кайда да кыен ич. Һәрбер ачлык елыннан соң тормышны шулай өр-яңадан кыра башлаган чаклар элек тә булгалады ләбаса. Ачка үлмәдек бит, түздек, хуҗалыкны кабат тергездек. Сабырлык та җитте, көч-куәт тә. Юк. Өметсезлеккә бирелергә ярамый безгә. Дәрт-дарманны туплап, эшкә тотынырга кирәк, эшкә. Азмы, күпме акчабыз да калды бугай әле. Шул акчага үз куышыбызны булдырырбыз, ишәк сатып алырбыз, беренче шәпкә тегесен, монысын чәчәрбез. Аннан тагын күз күрер. Үзебезгә язганы бездән качмас, карарбыз. Һәммәсен дә алдан күреп бетереп булмый ич. Бәлкем әле Сафаны солдатка алмаслар да, сугышы, орышы да алай кисәк кенә килеп чыкмас, иншалла. Көзен Хәтирәне алырга туган илгә кайтып килербез. Бала да ул вакытка инде үскән, зурайган булыр. Дус кына, тату гына яшәрбез шулай бергә. Алай гынамы? Дөнья җимертеп яшәрбез. Карар кабул ителде. Һәм киләчәкне каплап торган куе томан пәрдәсе әкрен генә тарала башлап, еракта, гәрчә бик үк ачык булмаса да, шулай да күз шәйләрлек дәрәҗәдә яңа туачак тормыш таңының беренче шәүләләре күренгәндәй тоелды. Саҗидә ашкынулы бер хискә буйсынып, кисәк кенә үзенең иренә таба борылды да, аны кочаклап алды. Үз уйларына чумып тын гына яткан Сафа хәтта сискәнеп китте. Пашам минем, йоклый идеңме әллә? Юк. Уйланып яттыңмы? Әйе. Я нәрсә уйладың соң? Берәр төрле уйга килдеңме? Сафа юк дигәнне аңлатып башын чайкады. Әмма мин килдем. Безгә монда калырга кирәк. Сафа шундук хатынының фикер юнәлешен аңлап алды. Хатыны аның күңелен төшермәскә, дөньяда яхшырак тормыш даулап, армый-талмый тырышырга, хезмәт итәргә чакыра иде. Җавап урынына Сафа үзенең акыллы, сөекле Саҗидәсен көчле куллары белән кочагына кысты. Кояш чыгып та өлгермәгән иде әле. Сафа белән Саҗидә йокыдан торып, күршеләрен уятмас өчен мыштым гына җыендылар да, кулларына балта тотып, якындагы әрәмәлеккә китеп бардылар. Шундый кызу, дәртле эш башланды. Саҗидә бәйләм-бәйләм тал чыбыгы әзерләде, ә Сафа юанрак агачларны кисеп, казыклар юнды. Башка мөһаҗирләр Сафа белән Саҗидәнең каядыр китеп югалуын бары чәй табыны янына утыргач кына сизеп алдылар. Ни хикмәт бу? Әйберләре бар, ә үзләре юк. Кая китәсе иттеләр икән? Кешеләр тәмам аптырашта калдылар. Албасты эшедер бу. Яисә йырткыч мазар бутарлап ташлагандыр, дип куйды берәүсе, гыман кылып. Әйттең сүз. Безнең ирдәүкә үзен алай җиңел генә алдарттыра торганнардан түгел. Сез аны белмисез әле, җәмәгать. Булай булгачыннан инде ул нинди дә булса берәр хикмәтле эш артыннан йөри торгандыр. Ире аңа ярып киткәндер. Менә күрерсез, озакламый кайтып та җитәрләр. Шулай да халыкның шөбһәләнүе артканнан арта барды. Хәтта югалучыларны эзләргә дип кеше җибәрмәкче дә булганнар иде. Ләкин шул вакытны кемдер сүрән салып, «Әнә, кайтып киләләр!» дип кычкырды. Барысы да ул күрсәткән якка борылып карадылар. Инеш яры буйлап, аякларын көч-хәл белән өстерәп, бөгелә-сыгыла, ике кеше ниндидер зур-зур бәйләмнәр тартып килә иде. Булар һичшиксез Саҗидә белән Сафа булырга тиеш иде. Ләкин нәрсә өстерәп киләсең алар? Халык арасында шаярту көлү тавышлары ишетелде. Әлеге үзләрен алып киткән албастының муенын бырып ташлап, шакшы гәүдәсен кире өстерәп кайталар булыр. Әллә аю тотканнар микән? Ниткән аю булсын, ишәк үләксәсе тапканнар. Ул арада Сафа белән Саҗидә туктап, бераз хәл җыеп тордылар да яңадан кузгалып киттеләр. Ниһаять, гаҗәпләнгән кешеләр сәер йөкне аермачык күрделәр. Тал чыбыгы һәм юан-юан казыклар бәйләме иде бу. Шаярту көлүләр шундук тынып калды. Шабыр тиргә баткан Сафа белән Саҗидә җәйләүгә килеп җиттеләр дә, аяк өсте торырлык хәлләре дә калмаганга күрәсең, киселгән агачтай үзләренең әле җыеп та алынмаган урын-җирләре өстенә аудылар. Халык төркемендә шылт иткән тавыш та ишетелмәде. Шундый җафа белән өстерәп кайткан чыбык һәм казыкларның Миңлебай Сафасына нигә кирәк булуын әле һичкем аңышып җитмәсә дә, авыр хезмәткә карата элек-электән сакланган ихтирам хисе кешеләрне шаярту сүзләре әйтүдән тыеп тора иде. Уф,
Тыным өнем бетте, су бирегез, дип куйды Саҗидә ыңгырашып. Аңа шундук суык чәйле чынаяклар тоткан берничә кул сузылды. Саҗидә чак кына башын күтәреп, кипшергән иреннәре белән чынаякка үрелде дә, йотлыга-йотлыга шифалы суны эчәргә тотынды. Бераздан инде алар икесе дә, хәл алып, урын өстенә торып утырдылар. Аннары сорашу, аңлашулар башланды. Нәстәгә алып кайттыгыз бу чыбыкларны? Читән тотарга. Читән тотарга? Дип кабатлап сорады кайсыдыр мыскыллы көлемсерәп. Ул читән ихатаң эчендә бетләреңне кышлатырга уйламыйсыңдыр бит, Сафа абзый. Ә син безгә шыбыртма яңгыр астында йокларга кушар идеңмени? Диде Саҗидә шәпшеп. Йорт өлгергәнче кайдадыр яшәргә кирәк ләбаса. Әллә сез чынлап монда калырга булдыгыз? Әйе. Туган илгә дә кайтасыгыз килмиме? Килми. Анда сине бәлеш пешереп көтеп тормыйлар ич. Хуҗалыкны башлап җибәрү кайда да бер төсле авыр. Шулай булгачыннан нигә анда кайтырга? Лучше инде бәхетне монда сынап карарга. Кешеләр ничектер уйга баткан бер кыяфәттә тагын тынып калдылар. Сафа белән Саҗидәнең шулай бернинди киңәш табыш итмичә кисәк кенә эшне башлап җибәрүләре күбесенә дөрес юл кебек тоелды. Әле кичә генә туган илгә кайтуны дәртләнеп яклаган Хатип бу күңелсез тынлыкны беренче булып бозды. Җәмәгать, ныклап уйласаң, алар чынлап та хаклы бит. Зрәгә генә шундый фикергә килмәгән алар. Безнең һәммәбезнең дә хәзер акчасы бик аз. Монда калсак, без бу акчаны берәр файдалы эшкә, хуҗалык кирәк-ярагына сарыф итә алачакбыз. Ә китеп барсак, ул акчаның сукыр бер тиене дә калмаячак. Бөтенесе юл чыгымнарына тотылып бетәчәк. Өйгә буш кул белән кайтудан ни хикмәт? Әле кайтып җитә алсаң ярый, югыйсә ярты юлда терәлеп калуың да бар. Юлы ерак, әллә нәрсәләр булуы мөмкин ич. Хатын кызга дөрес сүз сөйләсә дә ышанма, диде шул чак шыгырдавык тавышлы берәү. Ләкин Саҗидә аны шундук куырып өтеп алды. Ярый, күп ишеттек андый өркетүләрне, Шаһи абзый. Күңелең бик ашкына икән, бар, кайта бир. Сине монда беркем дә көчләп тотмый. Әммә инде башкаларга киртә булма. Мин менә ирем белән биредә калырга карар иттем. Калачак монда. Аннары ул Сафага таба борылды. Әйдә, бераз тамак ялгап алыйк та тагын эшкә тотыныйк. Син камышка барып килерсең, ә мин ул арада казыклар кагып шалаш читәнен үрә башлармын. Ә инде кемдә кем беренче казыгын хатын кыз каккан авылда торып калырга хурлана икән, ул кешегә тулы ирек. Теләгән җиренә китсен. 4 ягы кыйбла. Иртәгә калага барып китмәннәр алып кайтырга онытмыйк. Орлыклык бодай белән бәрәңгене Гафият хаҗидан алырбыз. Ә инең, Алла боерса, менә дигәнен торгызып куярбыз. Мин андый балчык өйләрнең ничегрәк салынганын караштыргалап йөрдем инде. Саҗидә иелеп җирдән чәйнекне алды да, җәһәт-җәһәт атлап инеш буена төшеп китте. Сафа учак ягар өчен чыбык-чабык туракларга тотынды. Менә ичмасам хатын, диде Хатип сокланып. Теләсә кайсыбызның борынына чиертә торган. Шуңа күрә дә Ирдәүкә дип исем кушканнар инде аңа. Әйтте исә эшләми калмый, сүзе эштән һич аерылмас. Хатип тагын бераз уйланыбрак торды да кистереп әйтеп куйды. Әйе, мәсьәләне дөрес хәл кылган булар. Мондый хатыннан без ирләргә дә акыл өйрәнү зыян итмәс иде. Хатын булып ялгыш кына тугандыр ул, билләһи. Аннары Хатип картларга таба борылып, җәмәгать, мин монда калырга булдым, диде дә үзенең әйберләре өелеп торган якка таба китеп барды. Әммә ярты юлга җиткәч кабат борылып, Сафа, камышлыкка барганда миңа да әйт, бергә китәрбез, дип кычкырды. Чәй эчкәннән соң Сафа, Хатип һәм тагын берничә ир баулар алып камышлыкка киттеләр. Калган ирләр таллыкка чыбык чабарга юнәлделәр. Саҗидә исә савыт-сабаны юып, табынны җыештыргач, казыклар очларга кереште. Бу эшне бетергәч, җиңнәрен сызганды, чәч тылымнарын иелгәндә алга төшеп комачауламасын өчен шәл яулыгы эченә җыештыргалап, баш артына чөеп куйды. Һәм җир өстенә казык очы белән тирән сызык сызды да, су сибеп туфрагын йомшартты. Аннары бөтен көченә селтәнеп, шушы чыкыр сызыкка беренче казыкны китереп кадады. Ләкин казык җиргә тиешле тирәнлеккә кермәгән иде әле. Шуңа күрә Саҗидә аны кире суырып алып, шул ук чыкырга икенче кат кадады. Шулай итә-итә, беренче казык артыннан икенчесе, өченчесе утыртып куелды. Каяндыр килеп чыккан Гариф Саҗидәнең өлгер,
җитез хәрәкәтләренә сокланып карап торды да, үзендә дә эш дәрте кузгалып, аңа булышырга тотынды. Казыклар утыртылып беткәч, читән үрергә тотындылар. Сафа зур бер камыш күтәрәме өстерәп кайтып кергәндә, китерелгән тал чыбыгы бетеп килә иде инде. Шуңа күрә алар өчәүләп тагын чыбыкка барып килделәр. Аннары, читән стенаны үреп бетерү эшен Саҗидәнең бер үзенә генә калдырып, Сафа белән Гариф яңадан әрәмәлеккә киттеләр һәм анда озынрак агачларны кисеп, шалаш түбәсе өчен матчалар әзерләделәр. Кичке иңгер-меңгер төшкәндә, инде куыш бөтенләй әзер булган дияргә мөмкин иде. Мәхмүд Галәү. Мөхаҗирләр. Егерме беренче бүлек. Куышның түбәсен кәз белән ябарга булдылар. Бу эшкә Саҗидә алынды. Сафаның исә үз эше. Инеш буена төшеп, кирпеч сугарга кызыл балчык әзерлисе бар иде. Ул анда китәргә торганда гына янә Гариф килеп җитте. «Кая җыендың?» – дип сорады ул Сафадан. «Инеш буена. Мичлек кирпеч сугарга иде исәп. Калыбың бармы соң?» «Сандык капкачыннан бер нәрсә әтмәлләгән булган идем дә, ярардырмы, юктырмы?» Гариф бу эштә дә Сафага булышырга теләк белдерде. Алар чиләк, көрәк ише нәрсәләр һәм әлеге кирпеч калыбын алдылар да икәүләп инеш буена төшеп киттеләр. Зур бер чокыр казып, аңа ком белән аралаштырылган кызыл балчык тутырдылар һәм өстән күп итеп су сиптеләр. Аннары аяк киемнәрен салып, ыштан балакларын тездән югары сызганып, шул чокыр эченә кереп бастылар да ком балчык катнашмасын бик һәйбәтләп изәргә керештеләр. Балчык тәмам изелеп, үзле бер буламык төсенә кергәч, кирпеч сугу башланды. Әммә берничә кирпеч сугып өлгермәделәр, калып кинәт таралды да китте. «Юк, эш булай барып чыкмас. Калыпны тазарак агачтан нык итеп ясарга кирәк», – диде Гариф. «Бар, йөгереп кенә балта алып кил әле, ә мин урманга барып агач сайлый торам». Шулай итеп берсе җәйләүгә, икенчесе урманга китеп барды. Гариф калыпка ярардай таза агачны бик тиз эзләп тапты. «Эх, өтергә дә кирәге бит, әйтергә онытканмын», – дип уйлап куйды ул үкенеч белән. Ләкин җәйләүгә кайтып йөрисе килми иде. Шуңа күрә ул әле генә үзе сайлаган агач төбенә сузылып ятты да Сафаны көтәргә булды. Талгын гына искән йомшак җилдә шыбыр-шыбыр агач яфраклары кыштырдый. Йокымсыраткыч рәхәт бу кыштырдау тавышы Гарифның уйларын каядыр бик еракка, үткәннәргә алып китте. Россияны ташлап киткән качакларның зур бер төркеме белән ул бу җирләргә моннан 15 еллар элек килеп чыккан иде. Ничек кенә тырышып-тырмашып карамадылар алар ул чакта. Ләкин барыбер рәтле тормышка ирешә алмадылар. Явыз язмыш һәммәсен әкренләп, кайсын кая ташлап бетерде. Гариф баштарак хаммал булып эшләде. Аннары төрле көнлекче эшләрдә бил бөкте. Менә хәзер аның ватаны да, якын кардәше дә берсе бер юк. Якын кардәш дип аталардай барлык дус ишләре һәммәсе дә үзе шикелле үк йортсыз-җирсез кешеләр. Алар арасында узган тормыш аның хәтерендә әле дә булса яхшы саклана. Аларның берсе әрмән, икенчесе урыс, икесе грек, икесе төрек иде. Ә ул үзе Гариф татар егете. Җидесе дә бер үк җирдә инҗир киптерү эшендә эшлиләр иде. Үзара тату, дус тордылар алар.
Эшләп тапкан бөтен мал акча бер казанга салына барды. Бер нинди синеке-минеке юк, һәммәсе уртак, гомуми. Берәүсе авырса, калганнары аны тәрбияли, ашата. Берәүенә кием салым яки бүтән нәрсә алырга кирәк булса, анысы да шул ук уртак мал байлык хисабына эшләнә. Ә бит уйласаң, үзләре бер-берсе белән рәтләп аңлаша, сөйләшә дә алмыйлар иде. Югыйсә һәр кайсы үз теленнән башканы белми иде. Күрәсең, һәммәсе өчен уртак бер телне, фәкыйрьләр телен үзләштергән булганнардыр. Үзара бер кайчанда ызгыш-талаш чыкмавы да бәлкем шуның белән аңлатыладыр. Әммә хуҗа кешегә алар арасындагы бу дуслык ошамады, күрәсең. Ул аларны астыртын гына карап, күзәтеп йөрде дә, ахырда берсе артыннан икенчесен эштән куып чыгара башлады. Шулай, кайсы кая китеп, таралышып беттеләр. Шуннан соң инде кабат очрашырга да туры килмәде. Гарифның уйлары үткәнне калдырып хәзерге көнгә, үзенең яңа танышларына кире кайтты. Ничек газап чигәләр мескеннәр, дип уйлады ул. Ә бит бу илгә нинди өмет, ышаныч белән килгәннәр алар. Шулай да артык бирешмиләр әле, нык торалар. Хода рәхим шәфкатеннән генә мәхрүм итмәсен инде. Ә алда аларны әле күпме бәла-каза, бәхетсезлек, күпме авыр хезмәт көтә. Ничектер ярдәм итәсе иде шуларга, бигрәк тә әйбәт кешеләр. Сафа килеп җитте. Ул балта белән өтөргә генә түгел, пычкы да алып килгән иде. Дуслар шундук эшкә тотындылар. Кичен һәммәсе бергә җыелып сөйләшкән вакытта, Гариф нәрсәдер әйтергә кыенсынгандай, акмак килеп утырды да, кинәт тәвәккәлләп сүз сорады. «Җәмәгать, миндә бер уй бар. Шуны әйтергә рөхсәт итмәссез микән?» диде. «Әйдә, сөйлә, сүзе барның авызын капламыйбыз». Гариф тамак кырып, фәсем маңгае өстенә төшеребрәк киде. Ике кулын артка куйды да, күзләрен җиргә төбәгән килеш сүзне бик ерактан башлады. «Шәт беләсездер инде, без монда сезгә хәтле бик күп еллар элек килгән кешеләр. Монда килеп урнашкач та без, бөтен көчебезне куеп, рәтле тормыш корып булмасмы дип тырыштык. Әммә бер нигә дә ирешә алмадык. Бердәмлек булмады бездә. Һәр кайсыбыз үз ягына каерды. Фәкыйрьлектән шулай булды инде ул. Хәер, арабызда бай кешеләр булган очракта да без барыбер аларның үгет вәгазьләрен тыңламаган булыр идек. Барыбер шулай таралышып беткән булыр идек. Чөнки аның икенче ягы бар бит. Әйтик, шундый берәр байгураның тәмле сүзенә ышанып, алар өйрәткәнчә яши башлады. Аннан нәрсә килеп чыгачак? Валлаһи, ачтан үләчәксең, яки әнә теге татар авылында без күреп кайткан чыптачы карт хәленә калачаксың. Гарифның сүзләре мөхаҗирләрне торган саен гаҗәпләндерә бара иде. Кайберәүләр хәтта сабырларын җуеп, шаулашып алды. Син моның белән нәрсә әйтмәкче буласың? Таралышырга кушасыңмы әллә? Нигә таралышырга булсын? Диде Гариф каршы төшеп. Таралышырга ярамый. Алайса нәрсә соң? Кире борылырга, өйгә кайтыргамыни? Өйгә кайту да ярамый, дип башын чайкады Гариф. Өйдә анда нәрсә калган? Сәфәр чыгар алдыннан юк-бар бәягә сатып җибәргән мал-мөлкәтегезне кире кайтарып бирерләр дип өмет итмисездер бит. Ие, көт алардан бирерләр, тагын нәрсәләрен талыйсы икән дип торырлар әле. Гариф бераз тын алып торды. Аннары күз карашын бер кемгә юнәлтмичә, гүя үз алдына сөйләнгәндәй сүзен дәвам итте. Шул менә. Без фәкыйрьләрнең хәле кая барса да кыйты. Ярдәм кулы сузучы да, кызганучы да юк. Менә мин Измир дигән шәһәрдә инжир сушилкасында эшләдем. Барлыгы 150 чамасы кеше, төреге, греге, болгары, урысы, тагын әллә кемнәр. Без татарлар да шактый күбәү идек. Хезмәте авыр, иртә таңнан алып караңгы төнгәчә бөкреңне чыгарып эшлисең. Бөтен җилекләреңне суыралар инде менә. Ә хакы, әҗере нәрсә? Ачлы-туклы яшәргә дә җитми. Ни торыр куышың, ни өс-баш алырлык әмәлең юк. Ә хуҗа дигәнең каһәр суккыры бер төрек, ник кенә бер кыл кыймылдатып карасын. Каһвәханәдән башы чыкмый. Безнең яңа әллә нигә бер кереп, тегесенә, монысына җикеренеп ала да, тагын шунда олага. Аңа нәрсә? Шәһәрдә әллә ничә йорты, сарае бар. Шәһәрдән читтә дә утарлар биләп тора. Менә ничек бит ул, туганнар. Инде хәзергесен алып карыйк. Мин тегермән тотучы бер байда ялчылык итәм. Байым безнең як кешесе.
ягъни миңа сиңа якташ була димәк. Шулай да аның теге төрек байыннан һич аермасы юк. Барысы да бер чыбыктан сугылган каруннар. Менә шуннан әйтәм дә инде. Хәлле хәленчә, ярлы дәрманынча. Тәндәге җанны саклаган булып, эттән ач, беттән ялангач яшибез инде шунда. Байларның бәхетләре бар шул. Хикмәт бәхеттә түгел. Ярар, бу хакта калдырып торыйк. Ишемдә җыелып килгән ачуны бушатыйм дип кенә сөйләдем мин буларны. Хәзер минем сезгә бөтенләй башка нәрсә турында әйтәсем килгән иде. Гариф тын җитмәгәндәй тирән итеп сулыш алды. Әйтәсе сүзенең зурлыгы һәм мөһимлеге аны ничектер авыр йөк сыман басып тора, телен бәйли һәм йөрәген дөп-дөп тибәргә мәҗбүр итә иде. Язмыш безнең барыбызны да менә шушы чит-ят илгә китереп ташлады. Кире кайтыр юл киселгән инде хәзер. Ә монда тормыш кору никадәр читен икәнлеген үзегез күрәсез. Бу туфракта бик күп күз яше түгелде инде. Бик күп якташларыбызның сөякләре ятып калды. Исән калучыларның бер ишесе минем сыман йортсыз, җирсез, ач ялангач буйдак тормышына дучар булды. Бер ишесе әнә Гафият хаҗи сыманраклары халык җилкәсен кимереп ята. Булай җан көеге булып яшәүнең бер кызыгы да юк. Димәк, сезгә шушы үткәннәрдән гыйбрәт алып, бүгеннән үк җиң сызганып тырышып эшкә тотынырга, хуҗалыкны җайлый башларга кирәк. Ләкин эшләгән эшең үзеңгә файда китерсен өчен һәрбер эштә ниндидер тәртип, максат булуы шарт бит. Әгәр дә мәгәр эшең үзеңгә файда китерми икән, ул сиңа ни хаҗәтеме? Менә шуннан чыгып уйлап карагыз инде. Һәммә эшне ничек башкарып чыгарга, бөтенесенә ничек өлгерергә? Һәр кайсыгызның калага кирәк-ярак алырга да, бурычка чәчүлек орлык сорап, Гафият хаҗига да барасы булыр. Аның өстенә мондагы эшегез дә көтеп тормый. Җир сөрәсе бар, аны тырмалыйсы, чәчәсе бар, кыш җиткәнче куыш-мазар кырып куярга да кирәк. Буларның һәммәсенә нихәтле вакыт китәчәк. Барысында бер ялгызын башкарып чыгар өчен 7гә ярылыргамыни? Дөрес сөйлимме? Соң дөрес булмыйча, әлбәттә дөрес. Үзен шундый зур игътибар белән тыңлауларына чиксез шатланган Гариф тагын да илһамланыбрак сүзен дәвам итте. Инде янә бер мәсьәлә. Әйтик, эш өчен сезгә берничә 100 китмән алырга кирәк ди. Беләсезме, моңа күпме акча кирәк булачак? Аннары тагын һәр хуҗалык үзендә ким дигәндә берәр ишәк булдырырга тиеш, булдыргач аны тәрбияләргә, ашатырга тиеш. Димәк, буларга да күпмедер акча чыгарып салмый булмый. Ә бу мәсьәләне башкача, җиңелрәк хәл итеп булмыймы соң? Була минемчә. Әгәр дә мәгәр сез барыгыз бергә оешып, 3 пар үгез белән 3 сабан сатып алсагыз, очсызга да төшәр, мәшәкате дә азрак булыр иде. Шулай ук эшне дә үзара оешкан төсле алып барырга мөмкин. Әйтик, бер төркем кеше бөтен бер мәхәллә халкы өчен җир сөрә, икенче бер төркеме буралык бүрәнә әзерли, өченче төркеме кирпич суга. Карыйсың, каладан алдырасы әйберләр дә алып кайтылган, бурасы да буралган, чәчүлек орлык та китертелгән. Һәркем үз эшен эшли, барысына да өлгерә. Тукта әле, тукта, ни сөйлисең син? Диде шул чак ниндидер карт бер мөхаҗир Гарифны сүзеннән бүлеп. Ни сөйлимме? Шуны сөйлим. Әгәренки дим, барыбыз бергә оешып эшли башласак, вакытны да юкка әрәм итмәбез, көчне дә, акчаны да саклап калырбыз дим. Күмәк хезмәт, күмәк тормыш, һәммәсе бер казанга салынып барар. Аның каравы, кыш кергәндә ашарга ипиебез дә, торырга өебез дә булыр. Шушыңа риза икәнсез? Мин сезнең белән. Уртак файдага үгез кебек эшләячәкмен. Гариф сүзен тамамлады. Бүтәннәр дә таң калып, бер авык дәшми тордылар. Аннары ризасызлык белдереп, берән-сәрән кычкырган тавышлар ишетелә башлады. Без, мин сиңа әйтим, колакларны торгызып тыңлап торган булабыз тагын, ә ул әкият сөйли икән. Чынлап та булмас нәрсә сөйлисең син, Гариф. Җир яралганга күпмәдер, белмим, әммә шундый тузга язмаган тәртипләр турында без беренче ишетәбез. Ни була инде бу? Һәммә нәрсәңне уртак казанга сал да, ярык кашыгыңны да үзеңнеке дип әйтә алмаймыш. Ә сиңа ярык кашык кирәкмени? Диде Гариф каршы төшеп. Миндә әле аның анысы да юк. Шулай да җыламыйм. Үземә үзем баш булсам, мин теләгәнемне эшлим. Кирәк эшлим, кирәк йокларга ятам.
Синеңчә ничек булып чыга? Минемчәме? Йокыял мәсьәләсендә дә минемчә җайлырак. Син әнә бер көнге чыптачы карттан сорашып кара әле. Йокларга еш туры килә микән аңа? Яисә йокысы бик тәмле, татлы була микән? Мөһаҗирләр төркеме эчендә ире белән янәшә басып торган Саҗидә, ишетми калырмын дип курыккандай, Гарифның сөйләгәннәрен тында алмыйча тыңлады. Әйтерсең лә Гариф аның кайдадыр күңеле төбендә басылып яткан һәм әле үз-үзенә дә ахырынача аңлашылып җитмәгән яшерен серләрен, фикерләрен сөйли иде. Саҗидәнең хәтер күгендә болытлар арасыннан кинәт балкып чыккан кояш сыман күптән булып узган бер вакыйга калкып чыкты. Ул чакта бәләкәй генә бер кызчык иде әле Саҗидә. Ничектер бер вакыт урманга баргач, ул дәү бер кырмыска оясына юлыкты һәм могҗиза күргәндәй күзен томырып бик озак шул оя каршында басып торды. Үзенә бер төрле кызыклы, катлаулы тормыш кайный иде бу кырмыска оясында. Дәү-дәү кырмыскалар тишек ярыклардан бер-бер атлы атылып чыгып, хәүф-хәтәр юкмы дигән шикелле, беравык әйләнә-тирәләренә караңгылап алалар да тыз-быз каядыр китеп югалалар. Күп тә үтми, аларның ашыга-ашыга кире кайтып килүләре күренә. Һәр кайсының нинди дә булса йөге бар. Менә берсе үзенә караганда 3 мәртәбәләр зуррак булган суалчан үләксәсен эләктергән дә өстерәпме өстери. Йөк аңа бик авыр күрәсең. Чөнки ул аны әле алгы ягыннан чыгып тарта, әле артка төшеп этә иде. Кинәт ул юлны аркылыга буып торган бер чыбык кисәгенә тап булды. Кырмыска өчен бу зур бер тау иде билгеле. Шактый озак азаплана торгач, кырмыска үзенең табыш суалчанын тау өстенән ничек кирәк алай алып менде дә, беравык туктап хәл җыеп торды. Аннары аякларын чыбыкка терәп, суалчанны авызы белән әкрен-әкрен генә тауның икенче ягына таба өстерәгә тотынды. Ләкин бәхетсезлеккә каршы, шул чак сизелер-сизелмәс кенә җил чыгып, чыбык селкенеп куйды. Һәм кырмыска йөге-ние белән бергә яңадан кирегә таба тәгәрәде. Кырмысканың икенче, өченче омтылышлары да шулай уңышсыз тәмамланды. Ниһаять, тәмам хәлдән тайган Хаммал, тауның үтеп булмаслыгын аңлагандай, үзенең табышы өстенә менеп утырды да, мыекларын селеккәләп тынып калды. Ул арада ау сукмагында тагын берничә кырмыска күренде. Менә хәзер сугыша башлыйлар, дип уйлап алды Саҗидә куркып. Ләкин алай булмады. Яңа килүчеләр теге беренче кырмыска белән бергәләп суалчанны төрле яктан тагын эләктереп алдылар да, тиз генә тауның икенче ягына күчереп куйдылар. Аннары булышучылары берни булмагандай үз юллары белән китеп бардылар. Бары беренче кырмыска гына ару-талуны белмичә һаман үзенең юлын дәвам итте. Ояга кайтып җитәрәк ул күрәсең тагын хәлдән тайды. Чөнки туктап, баягыча суалчанның сыртына менеп утырды да, мыекларын селеккәләп, як-ягына карангалый башлады. Бу аның шартлы сигналы, ярдәмгә чакыру иде булса кирәк. Озакламый аның янына янә беренче кырмыска килеп җитте. Алар беренче кырмысканың ярдәменнән башка гына суалчанны бик тиз өстерәп, ниһаять, ояга алып кереп киттеләр. Шундый ук тамашаны Саҗидә соңыннан балкыртлары арасында да еш күргәләде. Анда да шулай һәрбер эшне бергә-бергә, ярдәмләшеп эшлиләр. Бер корт барлык кортлар өчен, барлык кортлар бер корт өчен үз-үзләрен аямыйча булышырга әзер торалар. Саҗидә бала вакытында ук ишеткән тагын бер әкиятне дә исенә төшерде. Имештер бер карт үләр алдыннан улларын чакырып алган да, кулларына себерке тоттырып әйткән: «Менә шушы себеркене миңа урталай сындырып бирегез» дигән. Әй, тотынганнар тегеләр себеркене сындырмакчы булып. Тегеләй итеп караганнар, булай итеп караганнар, сынмый гына ди бит себерке. Бөгелсә бөгелә, әммә сынмый. Шуннан соң әлеге карт бу себеркене бавын чишеп таратырга кушкан да тагын әйткән ди: «Инде хәзер һәр чыбыгын берәмтекләп сындырып карагыз» дигән ди. Бу юлы уллары себерке чыбыкларын тиз арада сындырып бетергәннәр ди. «Менә күрдегезме?» дигән шул чакны әтиләре. «Тоташ себерке чагында сындыра алмадыгыз, ә таратып ташлагач, бик җиңел сынды. Мин үлгәч, сезнең белән дә шулай булыр. Әгәр дә мәгәр һәр кайсыгыз үз башына гына яшәсә, дөнья сезне шушы аерым-аерым чыбыкларны сындырган шикелле бик тиз бөгеп ташлар. Ә инде барыгыз бергә оешып торсагыз,
һәр эшегезне бергәләп башкарсагыз, сезне бер нинди тормыш авырлыгы да сындыра алмас дигән. Кайчандыр кырмыскалар арасында күзәтелгән гыйбрәтле тормыш тәҗрибәсе һәм борынгы әкияттәге карт әйткән хикмәтле сүзләр Гарифның хәзерге фикерләре белән бергә кушылып, Саҗидә күңелендә ныклы бер караш тууга сәбәпче булдылар. Аның ниһаять сабырлыгы калмады. Картлар рөхсәт итсә, күңелемдәге бер уйны әйтер идем, диде ул тынлыкны бозып. Барысы да Саҗидәгә таба борылып карадылар. Хуш, әйтеп кара уеңны, киленкәй. Бәлкем чынлап та акыллы сүз ишетербез. Саҗидә кырмыска бал кортлары турындагы балачак хатирәләрен сөйләп чыкты да, ахырда сүзен булай дип тәмамлады. Күрәсез, кырмыскалар да, бал кортлары да үзара гел ярдәмләшеп эшлиләр. Бәләкәй генә җан ияләре булсалар да, аларның тормышларында гыйбрәтле хикмәтләр бар. Алардан үрнәк алуның безнең өчен һич гөнаһысы булмас. Гариф абый киңәшен тотсак, начар килеп чыгар дисезмени? Әйдәгез, тәвәккәллек, җәмәгать. Саҗидәнең фикерен беренче булып Хатип яклап чыкты. Карагыз әле, Саҗидә дөрес сөйли бит, җәмәгать, диде ул. Чынлап та, нәрсә югалтабыз без? Эшләр Гариф әйткәнчә барып чыга икән, ул чакта бит без барыбыз да тук яшәячәкбез. Халык тагын дулкынланып шаулаша башлады. Шаулашырсың да шул. Бер юлы шундый акыл җитмәслек яңа фикерләр әйтеп ташласыннар әле. Бәхәс төн уртасына хәтле сузылды. Шулай да халык бер нинди дә уртак фикергә килә алмады. Аннары кешеләр әкренләп таралыша башладылар. Хатип белән Гариф кенә әңгәмәне дәвам итәргә теләгәндәй Сафаның учагы янында чүгәләп калдылар. Бераздан аларга тагын берәү килеп кушылды. Монысы әле кичен генә кире Мәүлә Колыга кайтып китәргә дип атлыгып йөргән Камали абзый иде. Һәммәбезнең дә акылы төштән соң шул безнең җәмәгать, диде ул сүзгә катышып. Менә мин дә әле генә уйлап куйдым. Якташның сүзенә колак салып, әллә монда калыйммы икән дим. Бергәләп тотынсак җиңеп чыгарбыз бит. Син ничек уйлыйсың, якташ, ә? Гарифның иреннәре елмайганда әйтте. Ә син, агай кеше, мәсьәләгә гадирәк күз белән кара. Бүтәннәр нишләр икән дип баш ватып торудан ни файда? Һәммә кеше бергә оешырга тиеш димибез ич без. Бер 3-4 хуҗалык үзара оешса, шул җиткән. Чынлап та, нәрсәгә безгә бүтәннәрнең ни уйлавы? Үз башыбыз да бар ич. Аллага тапшырып башлык булмаса, дип куйды Саҗидә. Җәйләү йокыга талган иде инде. Бары Сафалар учагы тирәсендә сөйләшеп утыручы кешеләрнең генә тонык тавышлары төн караңгылыгында әле бик озак ишетелеп торды. Мәхмүд Галәү. Мөхаҗирләр. Бу сөйләшү икенче көннең иртәсендә дә дәвам итте. Иртә таңнан алар янына Сафаның Мәүлә Колыдагы элекке күршесе Җәләй абзый килде. Аның булай иртә таңнан торуы да, монда килүе дә бер кадәр гаҗәбрәк тоела иде. Хәерле иртә, күрше. Саумысыз, якташлар? Ни гәп кырып утырасыз? Диде ул Сафага эндәшеп. Менә бергә оешып эш башлап җибәрмәк булабыз, дип җавап бирде Сафа. Әнә Камали абзый да безгә кушылмакчы, диде Саҗидә өстәп. Чынлап тамы? Син өйгә кайтырга җыенган идең түгелме соң? Җыенган идем дә кире уйладым.
Монда эшләр җайлана бара төсле, дип җавап бирде Камали. Бергәләп зур эшкә тотынырга исәп, күрше, дип куйды Сафа да. Алла ярдәм бирсен алайса, диде Җәләй абзый, һәм бер авык тынып торды да тагын кабатлады. Алла сезгә ярдәм бирсен. Аннары якташларына сынаулы күз карашы ташлап алгач, тавышын күтәрә төшебрәк сүзен дәвам итте. Шул җәмәгать. Кесәмдә 180 тәңкә акчам бар да эшләргә 2 кулым бар. Әгәр каршы килмәсәгез, мине дә үз арагызга алыгыз. Булай көтмәгәндә генә ясалган бу тәкъдимне үз башларыннан гына хәл итәргә теләмәгәндәй, һәммәсе дә күзләре белән Гарифка текәлде. Ярар, нигә алмаска, диде тегесе, сүзне озынга сузмыйча. Авылдашлары каршы түгелдер бит. Җәләй абзый белән күп еллар күршеләр булдык. Эшчән, тырыш кеше икәнен беләбез, диде Саҗидә, барысы өчен дә җавап биргәндәй. Шулай итеп, мөһаҗирләрнең кечкенә генә әртиленә тагын бер гаилә килеп кушылды. Аннан акча байлыгы исәпләнде. 4 хуҗалыктан 700 тәңкә чамасы акча җыела иде. Гарифның бу урыннарда эшләү тәҗрибәсен искә алып, аны пай кертүдән азат иттеләр. Шуннан соң кем нәрсә эшләргә тиешлеге сөйләшенде. Гариф 2 калаклы сабан алып кайтыр өчен Румыниягә китәсе булды. Кайтышлый ул иске шәһәрдә туктап, 2 үгез һәм 1 ишәк тә сатып алырга тиеш иде. Сафа белән Җәләйгә Гафият хаҗи аша орлыклык бодай, арпа һәм бәрәңге табу эше йөкләнде. Хатип белән Камали исә салынасы йортлар өчен кирпеч һәм чыбык-чабык әзерләп куярга тиеш булдылар. Саҗидә белән башка хатыннарга да эш табылды. Аларга сабан, үгезләрне вакытында кайтарып җиткереп булмаса дип, чәчүлек җирне китмәннәр белән эшкәртә торырга кушылды. Эш бүлешү тәмамлангач, Хатип Сафаны бер читкә чакырып алды. Карале, Сафа, хәләл көч түгеп тапкан соңгы тиеннәребезне Гарифка биреп җибәреп ялгыш итмибез микән? Диде ул, пышылдап. Гариф бит яңа кеше, без аны әле белеп бетермибез. Алла сакласын, ни генә булмас. Кешеләргә ышанучан, йомшак күңелле Сафа ни әйтергә белмичә аптырап калды. Ул ярдәм эзләгәндәй Саҗидәсенә таба борылып карады. Саҗидә шундук алар янына килеп җитте. Миндә дә андый шик туган иде тууын. Тик әйтергә генә кыенсындым, диде Саҗидә. Бу мәсьәләне бергәләп хәл итәргә кирәк минемчә. Җәләй белән Камалины да чакырып алдылар. Гариф якташларының бер читтә аптыраган кыяфәттә пыш-пыш сөйләшеп торуларын күргәч, сүзнең үзе турында барганлыгын шундук аңлап алды. Ул алар янына килде дә туп-туры үзенең фикерен әйтте. Сез, якташлар, таныш булмаган бер кеше кулына актык акчагызны ышанып тоттырыргамы, юкмы дип шикләнеп, икеләнеп калгансыз бугай. Дөресен әйтим, бу минем өчен бигрәк тә яхшы. Ник дисәң, иптәш белән барганда миңа җиңелрәк булачак. Әйдәгез алайса. Арагыздан тагын бер кеше сайлагыз да, юлга икәүләп чыгып китәрбез. Акча да аның кесәсендә генә сакланыр. Мәсьәләне шул рәвешчә хәл кылып, Гарифка иптәшкә Сафаны билгеләделәр. Ә чәчүлек орлык табу эшен Җәләй бер ялгызы башкарып чыгарга булды. 22-нче бүлек. Пеләш Кадирның каккан кыры казык та тамыр җибәреп үсеп китә торган уңдырышлы җир турындагы сүзләре һичкем уйламаганча дөрескә якын булып чыкты. Сабан ашлыгы соңарып чәчелсә дә, озак та үтми тишелеп, яшел хәтфә сыман күпереп үсәргә тотынды. Бер көнне җәйләүгә Гафият хаҗи килде. Ул үзе яңа җирдә якташларының ничек урнашуларын һәм эшне нидән башлап җибәрүләрен күреп китәргә килдем дисә дә, аның моннан башка да ниндидер ниятләре бар иде булса кирәк. Һәрхәлдә аңа монда күп нәрсә ошамады. Бигрәк тә милләттәшләренең бергә оешып эшләүләрен яратмады ул. Ләкин бу турыда ул ачыктан-ачык берни дә әйтмәде. Киресенчә, йөзенә ялагай бер елмаю төсе чыгарып, аларны мактаган, дәртләндергән булды. Ә инде 3 кешелек эшне бер үзе ду китереп эшләп яткан Саҗидәгә күзе төшкәч, аның бу ялагайлыгы тәмам чиктән ашты. Алла куәт бирсен сиңа, киленкәй. Булай эшләсәң, сине кайда да 2 куллап каршы алырлар. Хәтта мин дә сине үземә 3нче хатынлыкка алудан баш тартмас идем, дип сайрады ул, күзен майландырып. Гафият хаҗидан соң җәйләүгә тәсбихын тотып тагын бер кунак килеп төште. Монысы күршедәге төрек авылы мохтары салынып, ишлеп торган зур корсаклы бер карт иде.
Мөһаҗирләрнең баш күтәрмичә тырышып эшләүләрен күреп, ул чынлап торып гаҗәпләнде һәм аларны хуплагандай әледән-әле башын чайкады. Ә мондагы бөтен эшнең атаманы хатын-кыз кеше Саҗидә икәнлеген ишеткәч исә, балаларча шатланып: «Алайса, бу авыл мотлакка Кадын-көй дип аталмалы!» Ягъни хатын-кыз авылы дип кычкырып җибәрде. Һәм чыннан да, шуннан соң авылны Кадын-көй дип атап йөртә башладылар. Ниһаять, торак өлгертү мәшәкатьләре артта калгандай булды. Сафа белән Саҗидә инде Хәтирәнең язмышы турында да ешрак уйлана башлаганнар иде. Ул, билгеле, алардан хат көтәдер, кавышу, яңадан бергә булу турында хыялланадыр. Әммә җайга, көйгә салынмаган хуҗалык атлаган саен яңадан-яңа мәшәкатьләр тудыра торды. Аларның берсен генә вакытында эшләми калу да моңарчы сарыф иткән хезмәтне куркыныч астына куя иде. Тормышың тәмам ныгып җитмичә торып, Хәтирә белән яшь баланы ничек бире китермәк кирәк? Моны гамәлгә ашыру өчен тагын күпмедер вакыт көтәргә кирәк иде әле. Һәм Сафа белән Саҗидә сабырларын җыеп, шул уңайлы вакыт җиткәнен көттеләр. Билгеле, алар бу турыда Хәтирәгә хат та яздылар. Әммә хат адрес тутырырдай кеше табылмаганлыктан берничә ай буе сандык төбендә ятты. Аннары адрес тутырылып, почтага бирелгәч тә, берничә айдан ул янә кире әйләнеп кайтты. Чит ил почтасы адресның французча язылуын таләп иткән иде. Шуннан соң яңа хат язып салынды. Анысы төрек почтасына эләгеп, конвертында Русияга җибәрелә дигән төрекчә искәрмәсе булмау сәбәпле, тагын шул ук беренче хат язмышына дучар булды. Ниһаять, адресы французча язылган һәм конвертында төрекчә искәрмәсе дә булган өченче хат кайдадыр бик озак вакыт сәяхәтләр ясап йөргәннән соң Масалы волосты конторына барып җитте. Ләкин андагы чиновникларны бу юлы инде французча язылган адрес аптырашта калдырды. Хатны алар кемгә тапшырырга да белмәделәр. Ахырда аны башка чүп-чар кагазьләр белән бергә писар гыйбат янган мичкә ыргытты. Көтеп тә җавап хаты килмәгәч, Сафа белән Саҗидә Хәтирәгә берәр хәл булмады микән дип тәмам борчуга төштеләр. Аның исәнме түгелме икәнлеген белмичә торып, Мәүлә Кылыга кайту турында да сүз кузгатып булмый иде. Шул сәбәпле алар, билгесезлек эчендә көеп-саргаеп, киләчәккә өмет баглап, тагын көтеп яшәргә мәҗбүр булдылар. Икенче җәйне инде Кадын-көй авылы халкы тормышларын ярыйсы гына җайга салып, Сабан туе, җыеннарны да бәйрәм итә башлаган иде. Бигрәк тә анда җыен көннәре күңелле узды. Ул көннәрне кешеләр кайчандыр Мәүлә Кылыдагыча кыймак пешереп, Гафият хаҗи авылыннан кунаклар чакырып алдылар. Шул ук авылдан килгән мулла өй борынча йөреп Коръән укыды. Инеш буйларында төбәктәге бердән-бер ямаулы гармун моңы яңгырап торды. Дөрес, кешеләрнең киенүе ясануында Мәүлә Кылыдагыча ук ямьлелек, күз камаштыргыч чуарлык юк иде югын. Әммә аның каравы уен-көлке, җыр һәм мондый бәйрәмнәргә хас башка төрле күңел ачулар һәркем канәгатьләнерлек дәрәҗәдә күп булды. 20 ел буена бернинди күңеллелек күрми гомер иткән Гафият хаҗи авылы кешеләренә бу җыен бигрәк тә ошады. Карт-корылар хискә бирелеп, кайчандыр туган илдә үзләре катнашкан бәйрәмнәрне искә төшерделәр, ә җыенны гомерләрендә беренче мәртәбә үз күзләре белән күргән яшь җилкенчәк исә бәйрәм шау-шуыннан тәмам шашынып, тилереп йөрде. Әйе, бу җәй эчендә Кадын-көй танымаслык булып үзгәргән иде. Яңа йортлар, каралтылар үсеп чыккан, йорт яны бакчаларында яшелчә һәм җиләк-җимеш агачлары утыртылган. Үткән җәйне сөрелмәгән дала киңлегендә кечкенә утраучыклар гына булып утырган вак-вак иген басулары быел ишәеп зурайып, авылны тоташ яшел җәймә сыман әйләндереп алган. Туган илдә чакта шымырт һәм миләштән башканы белмәгән мөһаҗирләр аеруча бер горурлык белән җимеш агачлары үстерәләр. Инҗир, өрек, йөзем куаклары инде әнә бу җитеп килә, ә кайберләре хәтта чәчәк тә ата башлаган. Кайсы бер хуҗалыкларда мунчалар да күренгәли, мәчет салдыру һәм балаларга Истанбулдан мөгаллим чакырту турында да сүзләр бара. Шулай да Кадын-көй авылы халкына аяк чалучылар да бар иде. Бу юлда бигрәк тә Гафият хаҗи нык тырыша иде. Иң элек ул үзара күмәкләшеп эшләүче хуҗалыкларга
шәшүлек орлык һәм икмәк биреп торудан баш тартты. Әммә тегеләр аптырап калмадылар. Кирәкле шәшүлек орлык икмәкне иске шәһәрдән, анда табылмаганын Фракиядан кайтарттылар. Бу эш белән нибары 2-3 кеше генә шөгыльләнгәнлектән, сәфәр чыгып йөрүләр авылдагы төп эшкә зыян китермәде. Ничектер бер вакыт Саҗидә һәр төрле яңалыкка һәвәс гадәте буенча ефәк корты үрчетү турында сүз кузгатты. Гафият хаҗигә монысы да ошамады. Юк, эшкә тотынасыз. Мәшәкатеннән башыгыз чыкмас. Ефәк корты үрчетү өчен гыйлем тәҗрибә кирәк. Андый катлаулы эш сезнең кулдан килми ул, дип кире дүндермәкче булды хаҗи. Ләкин мөһаҗирләр үз дигәннәрендә нык тордылар. Саҗидә киңәше буенча бу эштә тәҗрибәсе булган бер төрек карчыгын ярдәмгә чакырып, ефәк корты үрчетергә керештеләр. Шуннан соң Гафият хаҗи кире беткән күршеләренә икенче яктан суктырырга теләп, үз тегермәнендә аларның ашлыкларын тарттырмас булды. Әммә бу юлы да җиңү Кадын-Көй халкы ягында калды. Алар эш үгезләре ярдәмендә хәрәкәткә китерелә торган кечкенә генә тегермән салдыртып, Гафият хаҗине тагын төп башына утырттылар. Гарифтан менә дигән тегермәнче чыкты. Ахырда Гафият хаҗи үзенең мәкерлекләрен Көй мохтары аша алып бара башлады. Бәйләнер өчен нинди генә сәбәпләр уйлап тапмады бу хәйләкәр мохтар. Иң башлап ул хатын-кызларның битләрен капламыйча йөрүләрен тыймакчы булды. Әммә гомер-гомергә чадра пәрәнҗә ябынмаган татар хатын-кызлары аның бу боерыгын үтәүдән кискен төстә баш тарттылар. Болай да эш барып чыкмагач, Мохтар өй тәрәзәләренә капкачлар куелуын таләп итте. Янәсе, шәригать шулай куша. Мөһаҗирләр сүздә ризалык биргәндәй булсалар да, боерыкны гамәлгә ашыру юлында кыл да кыймылдатмадылар. Һәм тора-бара бу эштә шулай сүрелеп, тукталып калды. Иң ахырда Кадын-Көй халкына Гарифны авылдан сөрүне таләп итеп, тагын бер боерык килеп төште. Бу тырнак астыннан кер эзләү шикелле бер мәкерлек кенә иде билгеле. Төркия мәмләкәтендә яшәүче мөселман һәм хөкүмәт каршында бөтенләй гаепсез кеше буларак, Гарифның теләсә кай җирдә утрак тормыш алып барырга хукукы бар иде. Шуңа күрә Мохтар бу мәкерендә эшкә ашыра алмады. Халыкның бердәм каршылыгы алдында кире чигенергә мәҗбүр булды. Ниһаять, җәй үтеп, яңгырлы салкын көз килде. Бу көзне Кадын-Көй кешеләре туган ил гадәте буенча яңа җирдә беренче тапкыр каз өмәсе уздырдылар. Өмәгә җыелган кызлар суелган казларның йоннарын йолкып, түшкәләрен көянтә башларына элделәр дә, инеш буена төшеп, әйбәтләп юып чистартып менделәр. Аннары гармун тотып егетләр килде. Күрше татар авылыннан җәяүләп кыз-кыркын, ишәкләргә атланып карчык-корткалар һәм остабикә килде. Ашарга утырыр алдыннан остабикә Коръән укыды, моның өчен аңа садака бирделәр. Шуннан соң җыелган кунакларны каз шулпасында пешерелгән тәмле бутка һәм эчәк беккәне белән сыйладылар. Өмәдә ашалмый калган каз түшкәләрен тозлап, әйбәтләп төрделәр дә бодай ашлыгы эченә тыгып куйдылар. Ә йолкынган йон мамыктан яңа мендәр, ястыклар ясадылар. Кадын-Көй уздырган күңелле җыен бәйрәме һәм сый мәҗлесле каз өмәсе турындагы имеш-мимеш хәбәрләр әйләнә-тирә төрек авылларына да барып җитте. Озак та үтми, төбәкнең төрле почмакларыннан яңа татар авылын күрергә дип төрек көйлеләре агыла башлады. Үзләренең ярым җимерек куышларында гомер буе ач ялангыч яшәргә мәҗбүр булган бу мискеннәргә мул тормышлы татар авылы үзе дә, аның тук һәм шат чырайлы хуҗалары да гадәттән тыш бер могҗиза булып күренде. Шул ук вакытта алар, көнләшүдән тәмам бусарынып, бу могҗизаны үзләренчә аңлатырга тырышып карадылар. Мөэмин мөселман түгелдер булар, җиннәрдер. Яисә алардан да яманраклары румын яки әрмәннәрдер, диделәр. Моны әйткәндә аларның күзләре утта яна, ә иреннәре чит-ят ил кешеләре исеменә каргышлар яудырып селкенә иде.
Мәхмүд Галәү. Мөхаҗирләр. Егермешенче бүлек. Бу елны Анадолуда кыш аеруча салкын килде. Елгалар боз белән капланды, җир өстеннән кыш буе кар китмәде. Буларга тагын үч иткәндәй, йогышлы тиф килеп өстәлде. Шифаханәләр дә, докторлар да юк. Бернинди медицина ярдәме һәм тиешле тәрбия күрмәгән ярым ач кешеләр үзләренең табигый тазалыкларына, ныклыкларына гына исәп тотып, куркыныч авыруга каршы ялгыз көрәш алып барырга мәҗбүр булдылар. Тиф Кадынкөй авылында читләтеп узмады. Беренче еллардагы авыр хезмәт авыл кешеләренең сәламәтлекләрен шактый нык какшаткан иде. Йортларның салкын кыш өчен яраштырып салынмавы, җылы кием салам җитешмәү – булар барысы да тифның халык арасында тиз таралып китүенә сәбәпче булды. Башкалар белән бер рәттән тиф Саҗидәне дә үзенең рәхимсез тырнагына эләктереп алды. Баштарак Саҗидә сабырлыгын, түземлеген туплап, авыруга каршы көрәшеп карады. Исерек кешедәй чайкалып йөрсә дә, урын өстендә ятарга теләмичә, өйдәге эшләрне үзе башкарды. Ләкин ахыр чиктә биреште, тәмам хәлсезләнеп, аяктан егылды. Әле салкыннан калтырана-калтырана, әле кызышудан үз-үзен кая куярга белмичә, шәбәләнә-шәбәләнә бик озак хаста булып ятты ул. Һәм үз-үзен белешмичә, берүзлексез саташып сөйләнде. Аның кайнарланган миендә бер-берсе белән аралашып, үткәннең өзек-өзек истәлекләре һәм ауру хыял тудырган ниндидер шомлы, куркыныч күренешләр өермәсе бетерелде. Менә кечкенә Саҗидә сәке өстендә дәү апасының муенса ташларын чүпләп утыра имеш. Әй, кыен эләгәчәк тә инде аңа апасыннан. Нишләргә икән? Тизрәк җыеп бетерергә кирәк, тизрәк. Һәм Саҗидә идәнгә сикереп төшә дә, ашыга кабалана чәчелгән өнҗе бөртекләрен җыярга керешә. Ләкин кечкенә куллары тыңламый, терекемеш шикелле түгәрәк өнҗе бөртекләре җыелып бетәр-бетмәс уч төбеннән ычкынып китәләр дә тагын идән буйлап тәгәриләр. Сайгак ярыкларына, мич асларына кереп пысалар. Саҗидә ачыргаланып мич янына чаба. Анда яшел күзләрен елтыратып ата мәче утыра. Кыз коты алынып кире сәкегә таба йөгерә. Ул да булмый, урам як тәрәзә артында иптәш кызының башы күренә. Урамга чакыра икән. Менә Саҗидә урамда инде. Ләкин шул чак бөтенесе бутала, чуала, каяндыр явыз малайлар иере килеп чыга. Алар Саҗидә өстенә ташланалар да, аны төрле яктан чеметергә тотыналар. Чәч тылымнарыннан тарталар, хәситәсен йолкыйлар. Саҗидә карыша, сугыша, үзен нигә рәнҗеттерсен ул? Берсен каты гына әйтеп төртеп җибәрә, икенчесенең битен тырнап ала, өченчесе кызның үткен тешләренә эләгеп, чиный-чиный читкә тайпыла. Дүртенчесе әнә түбәтәйсез калган. Ниһаять Саҗидә явыз малайлар кулыннан ычкынып кача башлый. Аяклары җиргә тисә тия, тимәсә тими, чабыпмы чаба. Менә инде ул былдыр баскычына да килеп җитә. Каты йөгерүдән йөрәге менә чыгам дигәндәй дөп-дөп тибә. Ләкин караса тагын бәлә. Дәү бер эт шупыр-шупыр итеп аның катыгын ишеп тора имеш. Саҗидә савытны эт алдыннан тартып алырга да өлгерми, кинәт аның эт дигәне Вафа булып чыга. Тешләрен ыржайткан да Саҗидәне куркытмакчы була. Куркамысың, Саҗидә? Куркытырсың аны, бар. Шуннан Саҗидә Вафаны ачуланырга керешә. Авыруның башы очында аптырап утырган Сафа өелә төште дә салкын кулын Саҗидәнең кайнар маңгаена куйды. Җаныем, бәгърәм, нишләп бу кадәр саташасың? Су эчәсең килмиме? Саҗидә ялкынсынып кызарган күзләрен ачты. Этне куып җибәр, күрәсем килми, Вафа бит ул, диде һәм яңадан тынып калды. Берничә минуттан аның күз алдында тагын шул иге-чиге булмаган саташулы хәлләр, истәлекләр бергә бутала башлады. Менә ул имеш ат җигеп апасы белән басудан көлтә алып кайтып килә. Кинәт кемдер «Әссәләмәгаләйкем» дип кычкыра да, ат гадәте буенча барган җиреннән шып туктап кала. Аның болай туктавы тикмәгә генә түгел. Чөнки ул хуҗасы Йосыф картның Саҗидә әтисенең бөтен гадәтләрен белеп бетергән. Эштәме, ялдамы, өйдәме, юлдамы,
Йосыф карт гаҗәеп тә сөйләшергә яратучан кеше. Юлда берәр якын танышын очраттымы, ул бөтен дөньясын онытып, тегесе монысы турында әлеге кеше белән сөйләшергә керешә. Моны ат та яхшы белә. Шуңа күрә ул «Әссәләмегаләйкем» дигән тавыш ишетүгә үзеннән-үзе туктап кала һәм хуҗасы «Аллага тапшырдык» дип әйтми торып, кусаң чыбыркыласаң да урыныннан кузгалмый. Атның бу сәер гадәтен белгән Саҗидә арба өстенә торып баса да «Аллага тапшырдык» дип чыбыркысы белән атның сыртына сыздырып җибәрә. Менә ат арт аякларын чиеп сикертеп чабарга тотына. Арба дыңгыр-дыңгыр килә. Әле бер якка, әле икенче якка чайкала. Саҗидә дилбегәне чын көченә үзенә тартып, атны тыярга тырыша. Ләкин кая ул? Карт бия җан фәрманга элдертә генә. Менә бер вакыт арбадан көлтәләр коела башлый. Колак төбендә җил сызгыра, як-яктан ниндидер коры елга, чокырлар күзгә чалынып кала. Кинәт шалтырт, арба йөз түбән каплана, тәртәләр төптән каерылып чыга, ләкин ат һаман дулап чаба бирә әле. Тик Саҗидә инде арбада түгел, дуга өстендә бара имеш. Бу чабуның ахыры соңы булмас шикелле. Шулай да күпергә җиткәч, ниндидер бер сихри көч Саҗидәне сәер аты өстеннән елгага алып ташлый. Менә ул тирән су төбендә ята имеш. Кычкырырга ымсынып карый да тавышы чыкмый. Котышкыч шул чабудан булса кирәк, бөтен тәне кыйнап, ватып изеп ташлаган шикелле. Тын алырга, бармакны селкетергә дә хәле юк. Ә башы чуен тутырган төсле һаман саен авырая, зурая бара. Менә ул шулай зурая, кабара барды да кинәт түзеп булгысыз газаплы бер чытырдау белән шартлап ярылды. Шуннан барысы да тынды, шып булды. Тик нигәдер көч-хәл генә юк. Аннары янәшәсендә кемдер басып торган шикелле. Шул борчый. Кем икән ул? Әтисе Йосыф карт икән. Аны саклый күрәсең. Саҗидәсе Сафа янына китеп барыр дип куркадыр инде. Ә ул барыбер китәчәк. Үзенең Сафасы янына бармыймы соң? Әтисенең күңелсез өе. Кияүгә чыкмый, карт кыз килеш утырып калган апайлары туйдырып бетерде инде аны. Ә булары кемнәр тагын? Ниткән кешеләр? Ачлар икән. Алар үлеп яталар бугай. Аларны тизрәк нәрсә белән булса да туендырырга кирәк. Нәрсә бирергә икән, Менә кемнәрдер ачларны ашатыр өчен ат суеп маташа. Ләкин тагын тамаша. Атның өстенә ниндидер куштан менеп утырган да, күзне дә ачырмыйча үзенә чапан бирүләрен таләп итә. Чапанны каян алырга? Әле дә ярый әби михрибанлы икән. Миңлебай бабайның чуар чапанын жәлләмичә куштанга китерде дә тоттырды. Шунда ук кайнанасы Патый белән Вафа кайнаша. Бар кайгы хәсрәт, бәлә-каза шулар аркасында. Теге чакны Сафаны да алар гына суктыртты. Тизрәк моннан качарга кирәк. Алны-артны карамый качарга кирәк. Тик кая качарга соң? Кая булсын инде? Хәлифә иленә, Истанбулга билгеле. Һәм менә Саҗидә Истанбул урамында ята имеш. Аны һәр яктан этләр өере чолгап алган. Алар Саҗидәне чиный-чиный талыйлар, тешлиләр. Ул да булмый, каяндыр полицейскийның ачулы йөзе калкып чыга. «Битеңне нигә каплап йөрмисең?» дип җикеренеп кычкыра ул. Саҗидә уялып битен яшерергә тырыша, ә ул арада икенче берәүсе күзләрен майландырып, мыскыл катыш тәмле тел белән аңа «Миңсылу апа» дип эндәшә. Колагына тагын ниләрдер пышылдый, җирәнгеч кулларын сузып Саҗидәнең күкрәкләренә үрелә. Һәм болар барысы да бергә буталып, бер туктаусыз әйләнә, чайкала. Башны әйтерсең лә вак кисәкләргә ваталар, гел чатнап, сызлап тора, үлеп эчәсе килә. Бер генә йотым су булсачы. Менә эч, җаным, эч, бәлкем җиңеләеп китәр, диде Сафа бер кулы белән хатынының башын күтәрә төшеп. Икенче кулы белән аның иреннәре турысына сулы чәшке китереп. Саҗидә суны йотлыгып эчә дә, Сафага таба шашынкы күз карашын бик озак төбәп торгач, әкрен генә: «Син минем пашам бит. Ә мин сине башка кешедер дип уйлаган идем», дип пышылдый. «Бу мин Саҗидә. Тагын бер йотым гына эч инде». Ләкин Саҗидә хәле бетеп, яңадан түшәге өстенә ава. Хатыны авырый башлаганнан бирле Сафа тәмам акылдан шашты. Кулына бернинди эш тотмады, сәгатьләр буе хатынының ятагы янында күзләрен ниндидер бер ноктага төбәгән килеш моңаеп утыра торган булды.
Тамагына да рәтләп ашамады, каткан ипи кисәге белән бер чокыр су аның көнлек ризыгы күбесенчә шуннан гыйбарәт иде. Сафа дус-ишләре дә танымаслык дәрәҗәдә ябыкты, картаеп китте. Саҗидәнең бер өзлексез үрсәләнә саташуы аны төнге йокысыннан да биздергән иде. Ара-тирә авыру янында Хатипның хатынын сакта калдырып, ул үзе им-томчы карчыклар, үлән белән дәвалаучыларны эзләргә йөгерде, аларга хәерен садакасын мул биреп, Саҗидәсенә тәлинкә яздырып ишертте. Аны төрле им-том, эшкерүләр белән дәвалаттырып карады, ләкин боларның берсе дә инде Саҗидәгә ярдәм итәрлек түгел иде. Ул көннән-көн начарлана, хәлсезләнә барды. Дөрес, кайчакны Саҗидә мендәрдән башын күтәреп ятагына торып утыра да, үзенең терелеп җитүе, сәламәтләнүе турында кызып-кызып ышандырырга керешә. Яки кайсы бер төннәрне Сафа йокымсырап яткан җиреннән Саҗидәнең идәнгә үк төшеп, бер кат күлмәктән ишеккә таба ашыгып баруын күреп ала. Андый чакларда Саҗидәне тотып калу, тынычландыру бик кыен була торган иде. Ул чәбәләнә, ыргыла, ничек тә кулдан ычкынырга тырыша, юлында очраган әйберләрне атып бәрә. Сафа исә юмалап, иркә сүзләр әйтеп, аны тынычландырмакчы була. Алай да барып чыкмаса, биленнән кочып алып, үгетли, яки көч белән аны кире урынына илтеп яткыза иде. Шулай да Саҗидә үләр дигән куркыныч уй Сафаның күңеленә бер кайчан да килеп карамады. Киресенчә, ул аны һаман терелер дип өмет итте. Һәм шул өмете хакына үзенең бөтен сабырлыгын, түземлеген тупларга тырышты. Ул сөекле Саҗидәсе белән яңадан әүвәлгечә тату тормыш кору, бергәләшеп яшәү, кулга-кул тотышып эшләү турында хыялланды. Һәм шушы өмет хыялына таяныч эзләгәндәй, хатынының сулган йөзеннән күзен алмыйча, көн саен аңа озак-озак һәм кымсызланып карап торды. Әммә Саҗидәнең йөзендә терелүгә таба баруын күрсәткән бер нинди билге сизелмәде. Саҗидәне авылда һәммәсе дә бик ярата үз итә иде. Шуңа күрә күрше-күлән, таныш-белешләр, үзләрендә дә авырып ятучылар булуга карамастан, әледән-әле Саҗидәнең хәлен белешеп тордылар. Аңа ризыгын китерделәр, өендәге эшләрен эшләштеләр, инештән сулар алып кайтып бирделәр, керләрен удылар. Авылдашларының шулай бердәм рәвештә кайгыртулары, булышлык итүләре Сафаның күңелен күтәреп җибәргәндәй булды. Ул үзен алай ук ялгыз итеп сизми башлады. Әммә Саҗидәнең хәле барыбер яхшырмады. Саташып сөйләнүе һаман дәвам итте, көн саен өянәге килеп җафалады. Авырып китүенең 13нче көнендә Саҗидәнең хәле бигрәк тә начарланды. Иртәдән каты саташу башланды. Аның терелүенә өметен җуя башлаган Сафа, тәмам куркуга калып, хатыны яныннан бер адым да читкә китмәде. Аның баш очында аптыраган бер кыяфәттә басып торды. Кинәт Саҗидә күзләрен ачты. Аның күз карашы, әүвәлге шашкынлыгын югалтып, ничектер нурланып, ачыкланып киткән кебек иде. Аннары ул Сафаны танып, кипшергән, кыргаксыган иреннәре белән чак-чак кына елмайганда итте. Сафа якынрак килеп, аның өстенә иелде. Саҗидә үзенең коры сөяккә калган ябык кулларын ничек кирәк алай югары күтәрде дә Сафаның муенына сарылды. Аның бөтен төсе, кыяфәте ниндидер әйтәсе сүзе барлыгын күрсәтеп тора иде. Хәтта аның иреннәре дә кыймылдап куйды шикелле, ләкин сүзләре ишетелмәде. Бары тик күзләреннән генә ике бөртек яшь мөлдерәп чыкты. Хәтирәне. Бу сүзне Сафа ишетүдән бигрәк үзе чамалады шикелле. Беләм, акыллым, Хәтирәне алып килергә. Саҗидәнең куллары Сафаның иңбашыннан шуып төшеп сәкегә бәрелделәр. Күзләре тоныкланды, аннары бөтенләй йомылды. Гәүдәсе көзән җыергандай дерелдәп куйды. Авыз кырыйларыннан күбекле кан саркып чыкты. Сафа су алып килергә дип почмакка ташланды. Ләкин соң иде инде. Ул әйләнеп килгәндә, Саҗидәнең күз кабаклары яңадан ачылып, тынык күзләре бер ноктага төбәлгән килеш хәрәкәтсез катып калган иде. Сафа тәмам коты алынып, Саҗидә өстенә иелде. Аның йөрәге типми иде инде. Саҗидә җан биргән иде.
Мәхмүд Галәү. Мөхаҗирләр. Егерме дүртенче бүлек. Анадолу күгендә ниһаять язның җылы кояшы хакимлек итә башлады. Коточкыч авырулары, ачлык һәм салкыннары белән газап чиктергән кыш артта еракта калды. Шул афәтләрдән гүя кыйналып чыккан Кадынкөй авылы да язгы кояш нурлары астында ничектер җанланып киткәндәй булды. Эш эшли алырдай сәламәт кешеләр инде һәммәсе дә кыр басуларда, йорт яны бакчаларында казына, сәламәтләнеп җитмәгәннәре исә шифалы яз һавасыннан үзләренә көч туплап кояшта кызыналар иде. Сафага гына бу яз шатлык китермәде. Саҗидәсе гүр иясе булганнан соң ул үзе дә тиф эләктереп 3 ай буе түшәк өстендә яткан иде. Рәхимсез үлемне ул бары үзенең рухи ныклыгы, яшәүгә булган көче, мәхәббәте белән генә җиңә алды. Ләкин хәзергә ул аяклы каза хәленә калып, үз-үзендә көчкә өстерәп йөри иде. Менә ул таягына таянган килеш, хәлсезлектән аякларын чалыш-чалыш атлап, ишек алды аша үтте дә тәрәзә янындагы эскәмиягә килеп утырды. Таягын җайлап кына йорт стенасына сөяп куйды, аннары, сулышы бераз җиңеләйгәч, кояшның йокымсыраткыч рәхәт нурларына күзен кыса төшеп, як-ягына каранды. Нәрсә булды соң әле аңа? Әйләнә-тирәдә берни дә үзгәрмәгән шикелле бит. Азияның кодрәтле кояшы җиргә үзенең шифалы нурларын әвәлгечә мул итеп сибә. Агачлар яфрак яра, кая карамагында яшел чирәм һәм игеннәрнең яшь үсентеләре шытып чыккан. Әнә Кадынкөй дә кышкы йокысыннан уянгандай үзенең гадәти тормышы белән кайнап яши. Бары ул гына, Сафа гына, канаты каерылган кош шикелле бер урында тыпырчына. Талпынган була булуын тик күтәрелә генә алмый. Нидер юксына ул. Үзен ниндидер мөһим нәрсәдән мәхрүм калган итеп тоя. Нәрсәсен югалтты икән соң ул? Анысы исендә түгел. Кашларын җыерып, бөтен зиһенен тупларга тырышып караса да, хәтеренә төшерә алмый. Ничек болай булды соң әле бу? Ах, әйе, бер вакытны ул хатипка болай дип әйткән иде шикелле. Сизәм, эчемдә ниндидер хәтәр чир бар минем. Күңелемнең булгануы да шуңа. Сез мине ялгызымны калдырмагыз, ярдәм итеп, караштырып торыгыз. Шуннан соңгылары берсе дә хәтердә сакланмаган. Бары шул гына исендә аның. Ул имеш урын өстендә авырып ята. Өйгә күрше кылан җыелган, алар Сафага ниндидер ризыклар китергәннәр һәм үзара пыш-пыш килеп аны кызганып, Аллаһы Тәгалә җибәргән бер җәза сынаудыр инде бу. Өйдә хатын-кыз булмагач, нинди рәтле тормыш булсын инде, дип сөйләнәләр. Бу сүзләре белән алар нәрсә әйтергә теләделәр икән? Сафа аларның мәгънәсенә ул вакытта да төшенмәгән иде һәм менә хәзер дә төшенә алмый азаплана. Ләкин шул вакыт кинәт аның хәтер күгендә яшен чаткысыда ялтырап Саҗидә шәүләсе балкып китте. Һәм шуның артыннан ук Сафа аермачык итеп үзенең үткән гомерен, башыннан кичкән барлык кайгы-хәсрәтләрне бер юлы исенә төшерде. Аның хәтта елыйсы килеп китте, ләкин күздән яшь чыкмый иде. Саҗидә белән бергә кичкән озын гомер, аның шатлыклы минутлары, кайгы, мәшәкатьләре яңарган хәтер күгендә бер-бер артлы тезелешеп уза тордылар. Ниһаять, колак төбендә Саҗидәнең «Хәтирәне» дигән соңгы сүзе яңгырап киткәндәй булды. Сафа уйга калды. Әйе, аның сөекле Саҗидәсе юк иде инде. Аны хәзер бер нинди ялвару, бер нинди әфсен-төпсеннәр белән дә кире кайтарып булмый. Ә тормыш дәвам итә. Сафага барыбер ничектер яшәргә кирәк. Һәм Саҗидә аңа үләр алдыннан бик дөрес киңәш биреп калдырды. Сафага хәзер Хәтирә кирәк. Хәтирә генә аны ялгызлыктан коткарачак. Әйе, Хәтирәне һичшиксез монда алып килергә кирәк, дип уйлады Сафа. Шул вакыт аның баш очында «Саумы күрше, хәлләрең ничек?» дигән ирләр тавышы ишетелде. Сафа башын күтәреп карады. Аның каршында Гариф белән Хатип басып тора иде. «Аллага шөкер, ару гына», диде Сафа уйчан бер кыяфәт белән. «Тамагың ачыкмадымы? Син әйт, ашыйсың килсә алып киләбез». «Рәхмәт, ашыйсым килми». Бераз дәшми тордылар.
Аннары Сафа сорап куйды. Ә сездә ни хәлләр бар? Мин бит берни дә белмим. Алай зарланырлык түгел, якташ. Ходай рәхмәте белән кышны исән-сау гына уздырдык кебек, диде Хатип. Менә син дә терелеп киләсең бугай инде. Эшне башларга вакыт, Сафа иптәш, диде Гариф та өстәп. Әйдә, тизрәк терел. Камали абзыйның җәмәгате тазарып җитте инде. Ирләр барысы да таза саулар, эшкә тагын бергәләп тотынырга исәп. Шулай да алар, авыру Сафаны борчымас өчен, авылдагы кайбер күңелсез хәбәрләрне әйтми калдырдылар. Хәлбуки бу вакытта инде Илгизәр Гариф һәм мәрхүмә Саҗидәнең хыялы белән барлыкка килгән әлеге күмәк әртил соңгы көннәрен яши. Аны кичекмәстән тарату турында югарыдан боерык килеп төшкән иде. Аның өстенә Гафият хаҗи үзеннән алган бурычларны вакытында түләмәгәннәре өчен әртил әгъзаларының хуҗалыктагы барлык калдык-быстык әйберләрен яздыртып чыккан һәм тиздән бу әйберләр сатуга куелырга тиеш иде. Сафа үзенең дусларына бик озак күзләрен төбәп торды. Мин сезнең икегезне дә көттем. Минем сезгә әйтәсе сүзем бар иде, диде ул аннары. Әйдә, әйт сүзеңне, якташ. Безне берәрсенә яучы итеп җибәрмәкче буласыңмы әллә? Диде Хатип шаяртып. Юк, сүз ул хакта түгел, дуслар, диде Сафа җитди төстә. Минем туган илгә кайтасым килә. Туган илгә? Дип кабатлап сорады Хатип гаҗәпләнүен яшермичә. Әйе, туган илгә кайтасым килә, диде Сафа тагын. Бу эштә миңа бары сез генә ярдәм итә аласыз. Биредә минем туган-тумачаларым юк. Мин сезнең белән бергә эшләдем, хәзердә барысы сезнең кулда. Үтенечем шундый, сез миңа юллык акча бирегез. Бүтән берни дә сорамыйм. Юлда үлеп калмасам, сезнең яңа кире әйләнеп килермен. Ә инде килмәсәм, барыбер, бер-беребезгә бурычлы булып калмабыз. Мин хатыным белән баламны алып килергә телим. Мәрхүмә Саҗидәмнең васыяте шундый. Мин ул васыятны үтәргә тиеш. Хатипка бу сүзләр авыру кешенең саташып сөйләнүе сыман тоелды. Туктале, Сафа, син ни сөйлисең? Син башта терел әле, аннан соң уйлашырбыз, диде ул. Бәлкем чыннан да туган илгә кайтып, хатыныңны алып килергә туры килер, яки монда гына берәр ярардайын табарбыз. Ялгыз яшәве кыен билгеле, хәлеңне аңлыйбыз. Хикмәт анда гына түгел, диде Сафа каршы төшеп. Ни генә булмасын, мин барыбер туган илгә кайтып килергә тиеш. Саҗидәнең теләге бу. Ул бит үзе мине Хәтирәгә өйләндерде. Аңлыйсызмы шуны? Һәм Сафа сабырлыгын җуеп, ачык күз яше белән сулкылдап еларга тотынды. Дуслары аны булдыра алганча юатырга, тегесен-монысын сөйләп, хуҗалык эшләре һәм корыласы яңа йортлар турында сүз кузгатып, күңелсез уйларыннан арындырырга тырышып карадылар. Әмма Сафа аларның сүзләрен рәтләп тыңламады да диярлек. Ул бары бер генә нәрсә турында. Туган илгә кайтып, Хәтирәне күрү, ягъни мәрхүмә Саҗидәсенең әйткән васыятын үтәү турында гына уйлады. Бу уеннан аны берничек тә кире дүндерерлек түгел иде. Сафаның туган илгә кайтырга карар кылуы шул ук көнне бөтен авылга билгеле булды. Халык бердәм рәвештә аны акылсызлыкта гаепләде һәм бу фикереннән айнытырга теләп, тагын бер мәртәбә аңа үгет-нәсихәт биреп карады. Ләкин моның файдасы булмады. Кешеләрнең үгет-киңәшләрен һәм каршы дәлилләрен карышмый гына тыңлап торса да, Сафа үзенең бу карарыннан ваз кичәргә теләмәде. Аның миен бердән-бер уй бораулады. Ул һичшиксез Хәтирәне алып килергә тиеш. Ә башкача булуы мөмкинме соң? Юк, мөмкин түгел. Чөнки Сафа үзенең Саҗидәсенә хыянәт итә алмый. Әле егет чагында уганда Йосыф картның абзар артындагы әрекмәннәр арасында Саҗидә аның, Сафаның йөрәген, уй-хисләрен һәм ихтыярын мәңгегә үзенә буйсындырды. Һәм әгәр Саҗидә үләр алдыннан аңа Хәтирәне дип үзенең соңгы васыятын әйткән икән, бу васыятны үтәмичә калырга Сафаның бернинди дә хакы юк. Һәм терелеп җитеп бераз хәл алгач та, Сафа юлга җыена башлады. Өендәге калдык-пыстык әйберләрне Хатипларга күчерде, тәрәзә ишекләрне такталар белән томалап, кадаклап куйды. Аннары Саҗидәнең каберенә барып Коръән укытты да, барлык дус ишләре, күрше кланнары белән яхшы теләкләр теләшеп саубуллашкач, Истанбулга карап
юл тотты. Анадолудагы тыныч тормыштан соң Истанбул Сафага элеккегә караганда да шау-шулырак һәм шомлырак булып тоелды. Һәрбер узган барганга сөякчел кулларын сузып калучы әрсез хәерчеләр, кибеттәге һәм урамдагы сатучыларның тегене-моны алырга өндәп, колак ярып кычкырулары, тәкәббер кыяфәттә чат башларында басып торучы усал полицейскийлар, булар барысы да Сафаны атлаган саен тетрәндерә, сискәндерә иде. Ул үзен төрле яктан эзәрлекләнүче бер җанвар хәлендә хис итте. Әйтерсең дә монда кешеләр түгел, ниндидер ерткычлар өере җыелган. Алар үз корбаннарын көтеп улыйлар, талашалар, бер-берсен ботарларга гына торалар. Кая карама анда шул мәкерле, зәһәр ачу пысып ята шикелле. Истанбулга беренче килгәндә Сафа ни өчен аның шушы коточкыч ягын күрмәде икән? Ни өчен аның урамнары буйлап йөргәндә үзен тыныч сизде? Күңелендә бу чит ят дөньяга карата хәзерге кебек курку хисе уянмады икән. Бәлкем шуңадыр, ул вакытта бит Сафа монда ялгызы түгел, үзенең Саҗидәсе белән иде. Әйе, бу күрәсең шуңадыр. Дахилия нәзәрәтендә Сафага чит ил паспортлары бирелми дип әйттеләр. Сафа чиновникларның сүзләрен аңлап бетермәде. Шуңа күрә алардан кайта-кайта сораштырды, үтенде, ялварды. Мин бит озакламый кире кайтам. Миңа хатыным белән баламны гына алып килергә кирәгие, диде. Шуннан соң аңа тәфсилләп яңа закон чыгуы һәм бу закон буенча Төркия мәмләкәтендә яшәүче бер генә кешегә дә, димәк, шул исәптән Сафага да чит илгә чыгып китү тыелганлыгы турында төшендереп бирделәр. Тәмам аптырашта калган Сафа, ни кылырга белмичә, Дахилия нәзәрәтеннән чыкты да туп-туры Хәмзә хаҗи мусафирханәсенә юнәлде. Мусафирханәне күрүгә аның күз алдына яңадан Саҗидәсе килеп басты. Күпмедер вакыт шушы бинада киләчәк турында хыяллар корып ятканнар иде бит алар. Әнә теге аскы каттагы каһвәханәдә ниндидер бер әфәнде аның сөекле Саҗидәсен тупас, дорфа сүзләр белән мәсхәрәләгән иде. Моннан 3 ел элек булган бу вакыйга искә төшкәч, Сафаның күңел төбендә шундук зәһәр бер ачу кыбырсынып куйды. Нигә шул чакта мин ул хәшәрәткә тиешенчә җавап бирмәдем икән, дип уйлап алды ул, үз-үзен битәрләгәндәй. Хәмзә хаҗи Сафаны иске танышын очраткандай якты чырай белән каршы алды. Сафа аңа шундук үзенең Дахилия нәзәрәтендә булган уңышсыз омтылышы турында сөйләп бирде. Сугыш афаты көтелә. Шуңа һич кемне чит мәмләкәткә чыгармыйлар, диде Хәмзә хаҗи. Шәрык тарафыннан күктә койрыклы йолдызлар күргәннәр. Кафир мәмләкәтләр һәммәсе җыйналып, безнең хәлифәгә каршы сугыш белән килмәкче ди. Менә синең шикелле гайрәтле ирләребез илдән качып китә башласа, пәйгамбәребезнең изге байрагын нәҗис дошманнардан кем саклап калыр? Мин бит качып китмим, хаҗи абзый. Җәмәгатемне алырга гына барам. Мин кире киләм бит. Хәмзә хаҗи беравык уйланып торды. Үз өстемә бик зур гынах алу була инде бу алайса. Әхмәт Сафа энем, бик зур гынах. Бөтен ислам дөньясына шундый афат килгән вакытта хәлифә әмерен үтәмәү аннан да зур гынах булырга мөмкинме? Андый зур гынахны бары синең хакка гына үз өстемә алам, исеңдә тот. Син монда кире әйләнеп кайтасы булсаң гына, Аллаһы Тәгалә миңа бу гынахымны кичерәчәк. Бәс шулай булгач, син монда кайтам дип, Коръән тотып ант итәргә тиеш. Аннан мин сиңа ярдәм итәрмен. Бу игелегең өчен Аллаһы Тәгалә сиңа меңе белән кайтарсын, диде Сафа шатлыгын яшермичә. Ләкин хаҗи аны сүзеннән бүлде. Аллаһы Тәгалә игелегемне онытмас анысы. Ә менә түрәләрнең, Кадир әфәнденең игелекләре өчен сиңа инде үзеңә хисаплашырга туры килер. Шунда мине дә рәнҗетмәссең, иншалла. Мондый изгелегегез өчен берни дә жәлләмәс идем дә бит, хаҗи абзый. Тик минем акчам бик чамалы шул. Өйгә кайтып җит алсам да шөкрана кылыр идем. Хәмзә хаҗиның йөзе шундук караңгыланып китте. Алайса эш барып чыкмастыр, энем. Кадир әфәнденең яраткан мәкале исеңдәме? 40 кашык авыз йырта. Шуннан соң ул каһвәханәдәге хезмәтче малайга борылып, нәрсә катып торасың? Күрмисеңмени? Мангалда ут сүнгән, дип җикеренде дә ишеккә таба юнәлде. Сафа бүлмә уртасында басып калды. Аның хәзер соңгы өмете дә сүнгән иде. Нишләргә икән?
Таныш-белешләр юк, кая барырга? Ул авыр сулап куйды һәм кемнеңдер үзенә таба төбәлгән үткен карашын тыеп башын күтәрде. Аның каршында бер әфәнде басып тора иде. Сафа аны шундук таныды. Бу теге вакытта Саҗидәне рәнҗеткән каһвәханә каһарманы иде. «Рәсәйгә өйгә кайтасы килдемени?» – дип сорады ул. Сафа җавап бирмәде. Кайчандыр үзләрен каты рәнҗеткән кеше белән сөйләшеп торасы килмәде аның. Ләкин теге әфәнде ул вакыйганы инде күптән оныткан иде күрәсең. «Син нәрсә, шул чалмалы жуликлардан ярдәм өмет иткән идеңме әллә?» – дип кабат сорады ул. Һәм Хаҗи чыгып киткән ишеккә таба мыскыллы ым какты. «Алар үз тозакларына эләккән кешенең бугазына ябышырга гына торалар. Кил әле бире. Эш нәрсәдә? Паспорт кирәкме?» «Ие, пашпорт», – диде Сафа. «Өйгә кайтыр өчен үземә пашпорт ала алмыйм. Сугыш буласы ди, җибәрмиләр». «Бөтен эш шунда гынамы?» «Шунда гына. Болай булгачыннан сиңа чынлап та өйгә кайтырга кирәк, якташкаем», – диде әфәнде. «Әйдә, кит син, дус кеше. Монда синнән башка да сугымга җибәрер кешеләр табылыр». Шуннан соң ул тирә-ягына сагаелы күз карашы ташлап алды да, Сафага таба иелә төшебрәк, ярым пышылдап сүзен дәвам итте. «Өйгә кайтыр өчен сиңа, якташкаем, бернинди паспорт та кирәкми. Безнең монда һәр төрле ачкүз контрабандистларның, хәерче жуликларның бетәсе юк. Бүген алар бу илдә, Төркиядә, иртәгә карыйсың, алар инде чит илдә, Рәсәйдә йөриләр. Бу бик ансат эшләнә торган эш. Тик аның юлларын гына белергә кирәк». Сафаның күңелендә яңадан өмет чаткысы кабынып киткәндәй булды. «Зинһар, миңа да шул юлларны өйрәт инде, әфәндем. Бу игелегең өчен сиңа гомер буе дуга кылыр идем», – дип пышылдады Сафа. Ә карт әфәнде күрәсең, кешеләрне үчекләргә, ирештерергә ярата иде. «Ә нәрсә бирәсең?» – диде ул кинәт. Сафаның янә күңеле сүрелде. «Ни телисең, шуны ал», – дип җавап бирде ул төшенке тавыш белән. «Күрәм, акчаң юк икән, ә без алайса болай сөйләшик. Кире кайтышлый син миңа Казаннан хәлвә алып килергә тиеш. Ризамы шуңа?» Сафа теләсә нәрсәгә дә риза иде, билгеле. Тик туган илгә кайтырга юл гына табылсын да, Саҗидәнең васыятен генә үти алсын. Шуңа күрә Сафа, хәлвәнең нәрсә икәнен белмәсә дә, ул әйберне һичшиксез алып килермен дип, әлеге әфәндегә ныклы вәгъдәсен бирде. «Инде тыңла. Хәзер сиңа нишләргә икәнен әйтәм», – диде әфәнде җитдиләнеп. «Син моннан Фракия аша Болгариягә барырсың. Аннары Румыния аша җәяүләп Рәсәйгә китәрсең. Синнән беркем дә паспорт сорамас. Рәсәйгә эләккәч инде эшләр бөтенләй җиңеләя. Чуен юл белән туп-туры Казанга сыпыртасың. Җыен бәйрәменә авылыңа ук кайтып җитәрсең». Сафа бу сәер әфәнденең сүзләрен зур игътибар белән тыңлап торды. Аннары шатлыгыннан дулкынланып: «Бик зур рәхмәт инде сиңа, әфәндем. Миһербанлы кеше икәнсең. Фәкыйрь якташыңа ярдәм кулыңны суздың», – диде дә, саубуллашып, каһвәханәдән чыгып китте. Вакытны сузып тормастан, шул ук көнне Истанбулдан Болгариягә таба юл тотты. 25-нче бүлек. Халыкның шактый өлеше Төркиягә күчеп киткәч, Мәүлә Кылы сизелерлек дәрәҗәдә бушап кечерәеп калды. Башка чыккан балалар өчен куштаннар сатып алган кайбер йортларда инде яңа хуҗалар тора. Ә иске өйләрне бернинди кызганусыз нисез сүтеп, җимереп ташлаганнар. Алар утырган урыннарда бары тик сынык кирпеч өемнәре күренә дә, пыялаватыклар гына аунап ята иде. Шул ук иске йорт тирәләренә авыл халкы черегән салам, тирес шикелле хуҗалыкка кирәкмәгән чүп-чарларын китереп аударган. Кысыр калган йорт яны бакчаларын һәм ындырларны чүп үләне басып киткән, анда көтүе белән кәҗәләр, бозаулар утлап йөри. Авыл куштаннарының йорт ишегалларында элеккеге каралтылар белән янәшә, күченеп китүчеләрдән сатып алынган келәтләрне, амбарларны, мунчаларны күпләп күрергә була. Авылның шул ук куштаннары, мулласы һәм мәзине күченеп китүчеләрнең иманага тигән элеккеге җирләрендә үз игеннәрен чәчеп үстерәләр. Булар барысы да аларның байлыкларын, дәүләтләрен тагын да арттырачак. Көз көндәрендә ындырларына яңадан-яңа эскертләр, кибәннәр өстәячәк, билгеле. Сафа белән Саҗидә күченеп киткәннән соң күп тә үтмәде,
Хәтирә кыз бала тапты. Ләкин бу вакыйга үзе ничек кенә шатлыклы булмасын, Сафалардан аерылу кайгысы Хәтирәне һаман борчый, тынычсызлый иде. Хәтта күңелле җыен көннәрендә дә ул өйдә бер ялгызы моңсуланып, хәсрәтләнеп утырды. Ә печән өсте, аның артыннан озакламый килеп җиткән урак вакыты Хәтирәнең күңел җәрәхәтләренә тагын да тоз сибеп җибәргәндәй булды. Чөнки печән өсте, урак өсте аңа ире Сафа һәм көндәше Саҗидә белән бергә болында, кырда күңелле итеп эшләп йөргән вакытларын исенә төшерде. Әйе, аерылышуны Хәтирә бик авыр кичерде. Ярый әле бер юанычлы нәни кызы Галиясе бар. Аның белән булганда ул үзенең ялгызлыгын да оныта. Ләкин Сафа белән Саҗидә аның күз алдында барыбер шәүләләнеп тордылар. Аңа Хәтирәгә карата нинди ихтирамлы, нинди ягымлы иде бит алар. Кайчакны Хәтирәгә алар икесе дә бөтенләй янәшәдә кебек тоела. Ул Сафаның иркә тавышын ишетә, Саҗидәнең ягымлы йөзен аермачык күрә шикелле. Имештер алар кулларын сузып Галиягә таба үреләләр, аны үзләренә чакыралар. Аннары хыялдагы татлы күренеш кисәк кенә югала да, әйләнә-тирәдәге бушлыктан Хәтирәгә тагын да авыррак булып китә. Аның тамак төбенә ниндидер төер килеп тыгыла, күзләренә мөлдерәп яшь килә һәм ул ихтыярсыз рәвештә сулкылдый еларга тотына. Яки ул нәни кызын кулына күтәреп урамга чыга да, әле күптән түгел генә үз өйләре торган буш урынга таба китә. Анда килеп җиткәч, ниндидер ялгыз бүкән өстеннән урын алып, шунда бик озак татлы хыялларга батып утыра. Сафа белән бергә булган чакларын исенә төшерә, киләчәк турында уйлый. Озакламый менә хат хәбәрләре килер, аннары күп тә үтмәс, Галия белән аны алырга үзләре дә кайтып җитәрләр. Ул чакта инде алар бер кайчанда аерылышмаслар. Хәлифә җиренә китеп, шунда бәхетле тормыш корып җибәрерләр. Ләкин хат хәбәр һаман килми иде. Шулай ук үзләре дә кайтырга ашыкмыйлар иде күрәсең. Хәтирәнең 7 төн урталарында һәрбер кыштырдауга уянып, бәрелә-сугыла урамга йөгереп чыгулары, өмет тулы күз карашын караңгыга төбәп, капка төбендә тилмереп басып торулары, һәммәсе дә заяга гына булды. Ниһаять, сизелмичә генә көз килеп җитте. Халык җәйге мәшәкатьләрдән арынып, инде ишек төбендә көтеп торган кышны каршылау хәстәренә кереште. Көзен игеннәрне җыеп алгач та, ерак сәфәргә чыгабыз дип җәй буе шапырынып йөргән куштаннар һәм байлар әйтерсең лә авызларына су каптылар. Аларның берсе бер китү турында сүз кузгатмады. Хәтта күченүчеләрнең беренче төркеме белән китәргә тиешле булган һәм очраклы рәвештә генә аларга кушыла алмый калган ярлырак хуҗалыклар да көз җиткәч ничектер китү турында сөйләнми башладылар. Менә инде терлек абзарлары җылытылды, каз үрдәкләрне дә симертергә ябып куйдылар. Төннәрен карт-коры әвеңгә көлтә киптерергә йөри башлады. Җиңги апайлар кышлык азык-төлек хәстәрләргә һәм сугу станнарын җайларга керештеләр. Тормыш көе иске эзенә төшеп, яңадан таныш сукмаклары буйлап тәгәрәде. Җәй буе ял күрмәгән ир-ат ниһаять эштән бушап, иртә кичләрен өй нигезләренә чыгып утыра да, салмак агышлы бетмәс әңгәмәләрен башлап җибәрә. Егетләр уен-көлке сөйләшә-сөйләшә һәм инешкә суга баручы кыз-кыркын халкына күз аткалый-аткалый урам әйләнә. Әкрәм карый белән Җиһан абыстай да инде укучы балаларны кабул итәргә әзерләр. Хәтирәнең әтисе Сәлим абзый белән абыйсы Вәли исә аркаларына озын пычкыларын һәм башка эш коралларын асып, читкә акча эшләргә чыгып киттеләр. Ел саен алар шулай. Җәйне авылда уздырып, көзге һәм кышкы айларда кайлардадыр такта ярып йөриләр. Һәм шуңардан төшкән барлы-юклы акчага тормышларын алып баралар иде. Сәлим карт белән Вәли никадәр генә аз сүзле булсалар да, алар өйдә чакта Хәтирә үзен ничектер җиңелрәк хис итә иде әле. Ә алар киткәч, ул үзенең кайгы-хәсрәтләре һәм сабый баласы белән өйдә бер ялгыз утырып калды. Кыз вакытында яшьтәшләре белән артык аралашмыйча, үз алдына кыргыланып үскән Хәтирә Сафага кияүгә чыккач та, шулай гаилә эчендә бикләнеп, йомылып яшәргә күнеккән иде. Ләкин ул чакта ул үзен бик бәхетле тоя, чөнки аның янында яраткан Сафасы, кече күңелле Саҗидә бар иде. Ә хәзер ул менә шуларның барысыннан да мәхрүм калды. Аның белән хәзер әнә исәнләшүче дә юк.
Күрше-күлән аны бөтенләй күрмәмешкә салыша. Сафаның кардәш ырулары әнисе Патый карчык, абыйсы Вафа куштан Хәтирәдән читләшү генә түгел, һәр урам чаты саен аның һәм Саҗидәнең гайбәтен чәйнәп йөриләр. Янәсе, шул ирдәүкәс Саҗидә генә безнең Сафабызның башына җитте. Сафа хәзер үзе дә үкенә торгандыр үкенүен, тик эш узган. Теге чакны ябышып чыккач, Саҗидәне куып кына җибәрәсе булган югыйсә. Хәзер Сафа менә дигән итеп шушында яшәп яткан булыр иде. Сафаны тәки алып китте бит ирдәүкә. Әллә кайдагы хәлифә җиренә. Әйтерсең лә монда яшәп булмый. Тикмәгә генә алып китмәде билгеле. Кирпе Сәлим кызы бугазына аркылы төшкән, шуңа алып китте. Бөтен нәсел ыруыбызга тап төшерде бу Сафа. Җитмәсә тагын шул Гыйдай Кирпе Сәлимнәр белән туганлаштырды. Кыямәт көнендә тиешле җәзасын алыр әле Алла боерса. Һәм тагын әллә ниләр, гайбәтнең очы-кырые юк. Булар барысы да Хәтирәгә ишетелә торды билгеле. Бу нахак сүзләрдән бәгырьләре телгәләнсә дә, юаш, күндәм табигатьле кеше буларак, ул бөтен кайгы-хәсрәтен үз эченә йотып яшәде. Беркемгә дә зарланмады, беркем белән дә серләрен уртаклашмады. Авылның ыгы-зыгылы тормышы, әйтерсең лә аңа кагылмыйча, аны читләтеп уза иде. Әби карчыклар кара таңнан торып, иртәнге намазларын авыз эчләреннән пыш-пыш килеп кенә укыштырып алалар да камыр басарга тотыналар. Кыз-кыркын, апалар-җиңгеләр кулларына фонарь тотып, таң сызылыр-сызылмас борын ук ындырларга ашлык сугарга китеп баралар. Ә кайберәүләр кичтән алып иртәнгәчә аулак өйләрдә күңел ача. Бары Хәтирә генә әтисе өендә төннәр буе керфек какмый чыга. Кызлар аулак өйләргә җыелып шулай күңел ачканда, киндер сукканда, сөлге тастымаллар чиккәндә, ә егетләр уен-көлке сөйләп, гармун чыңлатып, җырлар җырлап урамнарда шаугыр килеп йөргәндә, Хәтирә мескен үзенең кайгысы һәм яшь баласы белән һаман бер ялгызы моңаеп утырды. Бала-чагалы, ирле-хатынлы гаиләләрдә кешеләр кичләр буе тегесе-монысы турында сөйләшәләр, көлешәләр, шаярышалар, ә Хәтирә түбә саламнарын селкетеп дулаган җил тавышыннан һәм сәке астында тычкан кыштырдавыннан башка берни дә ишетми. Кайчакны ул ялгызлыктан тәмам туеп, Галиясен күтәрә дә Җиһан абыстайларга барып чыга. Анда балаларның көйли-көйли сабак укуларын тыңлый, яисә Җиһан абыстайның өй эшләрен эшләшә. Андый чакларда ул үзенең кайгы-хәсрәтләрен ничектер бераз онытып торгандай була иде. Шул рәвешчә көн артыннан көн узды, атналар, айлар узды, ә Сафа белән Саҗидәдән хат-хәбәр һаман килмәде. Шулай ук алар үзләре дә кайтмадылар. Шундый бер төрле күңелсез тормыш ыгы-зыгысында кыш узып китте. Җир өстен аллы-гөлле чуар төсләргә бизәп чәчәкле, хуш исле ямьле җәй башланды. Кырларга сабан ашлыгы чәчелде, җыен якынлашты. Сәлим карт белән Вәли дә авылга кайттылар. Басынкы табигатлы Сәлим карт һәм аз сүзле Вәли көннең күп өлешен йоклап уздырсалар да, һәм Хәтирәне бөтенләй диярлек күрмәсәләр дә, алар кайткач өйгә беркадәр җан кереп киткәндәй булды. Ара-тирә табын янында утырганда, әти кеше белән абый кеше Хәтирәнең моңсу йөзенә күз төшереп алалар да, «Нигә алай бетеренәсең? Бүтәнне табарсың әле», дип куялар иде. Хәтирә берни дип тә җавап бирми. Гәрчә аның җавабы да әзер югыйсә. Минем болай хәсрәт йотып яшәвемә син гаепләти. Әгәр дә син юлыма аркылы төшмәгән булсаң, мин хәзер алар янында булыр идем. Тормышымның ямен, шатлыгын татып яшәр идем, дип әйтәсе килә аның. Тик әйтә генә алмый. Бу җәйне Хәтирә кеше арасында ешрак булырга тырышты. Ярдәмгә мохтаҗ әби карчыкларның йорт эшләрен эшләште, бәрәңге әрчеде, кош-кортларына җим азык бирде, күрше кыланга яшь балаларын коендырырга булышты, сирәк-мирәк ялланып та эшләде. Ләкин яшь баласы булу сәбәпле көнлекче эшләрне аны бик үк теләп алмыйлар иде. Моның өстенә ир-атның сагызлануыннан куркып, ул үзе дә андый басу эшләренә чыкмас булды. Көз җиткәч, Сәлим карт Хәтирәне үзе белән бергә такта яру эшенә алып китәргә карар бирде. Хәтирә, бу көзне Сафа белән Саҗидә шәт кайтырлар инде. Мин аларны көтәм дип елый-елый карышып караса да, әти кеше белән абый кеше аның ялваруларына колак салмады. Каяндыр җәһәннәм тишегеннән кемдер Хәтирәне алырга кайтып йөрер дигән уй
кеше ышанмастай көлке бер нәрсә булып тоелды аларга. Менә китәр вакыт та килеп җитте. Ишеккә ат башы хәтле дәү йозак элеп куелды, тәрәзәләр кадакланды, түбәдәге морҗа тишеге шәүкәләр ояламасын дип, чүпрәк-чапрак белән томаланды. Елап шешенеп беткән Хәтирә яшь баласын арбасына утыртты, кечкенә төенчеген кулына тотты да, бер кая һәм бер кемгә дә күтәрелеп карамыйча, әкрен генә атлап, әтисе белән абыйсы артыннан иярде. Мәхмүд Галәү. Мөхаҗирләр. Егерме алтынчы бүлек. Сәлим карт авыл борынча йөреп, эшкә яллануны файдасыз саный иде. Бер авылдан икенче авылга күченеп йөргән арада әллә никадәр кадерле вакытың әрәмгә китә. Ә менә завод бөтенләй башка. Заводта эш хакы кечерәк булса да, анда ичмасам вакытны югалтмыйсың. Аннан соң заводта эшләве дә күңеллерәк. Бөтен тирә-ягың шаугыр килеп тора. Чыннан да, завод шартларына килеп эләгүгә Сәлим картның ничектер бөтен килеш-килбәте, үз-үзен тотышы үзгәрә иде. Ул кешеләр белән аралаша башлый, сүз шәнләнә, хәтта кайчакларда уен-көлке сөйләшергә дә тартынмый иде. Бу юлы да Сәлим карт кайчандыр инде үзе бер-ике тапкыр эшләп киткән такта яру заводына ялланырга булды. Завод урман эчендә шарла баккан бер елга буена урнашкан иде. Тирә-ягы искиткеч матур, сулыйм дисәң саф һавасы, кыйныйм дисәң тирән суы бар. Анда барып җитү белән Сәлим карт туп-туры завод ишек алдына узды. Ишек алдында кая карама такта яру станнары тора, чыж да чыж пычкылар шаулый. Сәлим карт такта яручыларга сәлам ишарәсе күрсәтеп кулын күтәрде дә, пычкы чыжылдавын басып китәрдәй каты тавышы белән: «Алла куәт бирсен!» дип кычкырды. Пычкылар ялт-йолт килеп, соңгы тапкыр чыжылдап алдылар да тынып калдылар. Сәлим картны һәммәсе таныды. Шундук бер кузла өстеннән икенче кузлага таба «Җәмәгать, Сәлим ага килгән!» дигән хуплау тавышлары тәгәрәде. «Исәнлек-саулыклар ничек, Сәлим агай? Аяклар күтәреп йөртәм әле?» дип, төрле яктан хәл-әхвәл сораша башладылар. Аннары күбесе бүленгән эшләренә яңадан тотындылар. Бары берничәсе генә өс-башларына ябышкан пычкы чүпләрен кага селки карт янына килде. Сәлим карт пычкысын җиргә куеп, сынаучан күз карашын ишек алдында өелеп яткан бүрәнәләргә таба юнәлтте. Вәли юл капчыгында актарына, ә Хәтирә үзенең баласы белән мәшгуль иде. Ага-эненең кайберләре трубка тартырга, ә бер ишесе баш бармакларының тырнак очларына куыш мөгезләрдән борын тәмәкесе салып, рәхәтләнеп иснәргә, төшкеренергә тотынды. Керпе Сәлим дә зур гына чеметем тәмәке тузанын пышкыра-пышкыра борыны эченә суырды да, беравык төшкеренеп торды. Аннары борын күз яннарын учы белән ышкый сөртә, «Бу нишләвегез була, егетләр?» дип, янындагы кешеләргә эндәште. «Юеш ярык ышкылап ятасыз түгелме? Бүрәнәләрегез чип-чи бит, әле генә судан тартып чыгарылган диярсең». «Әйе, бүрәнәләр чи, Сәлим агай, үзебез дә күрәбез», диде кайсыдыр килешеп. «Шул кадәр чит, шыбыр тиргә батабыз, маңайдан тир кипкәне юк. Пычкыларны майлый-майлый җаныбыз чыга. Ботаклылары да шактый күп ахрысы. Анысына әллә ни искиткән юк инде, Сәлим агай. Ботаксыз бүрәнәне хәзер дөнья бетереп эзләсәң дә табып булмый. Ә менә шәере интектерә каһәрнең.
Пычкы шундый кыза, утта тоткан кебек. Шәерле җиргә эләктеме, тартып алыр хәл юк, бөтен кул башлар калмый. Ипеккә яурайды хәзер, Сәлим агай. Быел күпмедән түлиләр соң? Сайгакылыклар өчен 5 тиен, юкалары 3-дән, һәр 2 төре 9 аршынлы. Очсызрак икән шул. Әйтәсең бармы? Бүрәнәсе жүнле булса, бәясенә дә ис китмәс иде әле анысы. Безнең хуҗаны беләсең ич. Карун инде башы аяк астына килгере. Дус ишне генә ташлап китәсе килми. Югыйсә бүтән җирдән эш тапмас идем мени. Әнә авыл җирендә бүрәнәсе дә коры, акчасы да күбрәк диләр. Менә гел шулай инде алар, Сәлим кордаш, дип куйды моңарчы бер читтә трубкасын суырып, дәшми генә басып торган карт эшче сүзгә катышып. Зарланышудан башлары чыкмый. Ә мин әйтәм, килгәнсең икән, зарланмыйча эшлә дим. Бүрәнәләр гел генә шулай чи булмас әле. Корысы да булыр, Алла боерса. Ә авылда эшне табасыңмы, юкмы әле, анысы караңгы. Син, Сибгат агай, әйтәсең менә. Бүрәнәләр гел генә чи булмас, корысы да булыр дисең. Корысы кайдан килсен икән аның? Арада ботаксыз коры бүрәнәләр килеп чыкса, хуҗа аларның һәммә киен машинага җибәреп тора баса. Ә безнең өлешкә әнә шундыйлары гына кала, диде егет, өелеп яткан бүрәнәләргә күрсәтеп. Сибгат карт егеттән күзен алмыйча гына трубкасыннан көлне кагып чыгарды да, контор бинасына таба күз ташлап, шыпырт кына әйтеп куйды. Анда карарбыз әле нишләргә икәнен, энем. Әлегә сабыр итмичә булмый. Безнең ише агай-эне монда буа буарлык. Берсе эштән китсә, аның урынына икенчесе табыла. Ә менә кыш җиткәч күз күрер. Хуҗаны җылатырбыз әле. Эш хакының да тиешлесен сорарбыз. Бүрәнәнең дә корысын гына ярарбыз. Заводны яба алмый ич ул. Казнадан зур подряд алган ди. Кичкенә Галиянең кинәт елап җибәрүе Сибгат картның сүзен бүлдерде. Һәммәсе дә тавыш килгән якка борылып карадылар. Баягы егет баланы юатып маташкан Хәтирәгә таба карап-карап торды да Вәлидән: «Хатының мәллә?» – дип сорады. Сибгат карт та Сәлимгә таба борылып: «Син, Сәлим кордаш, быел бөтен ояң белән купкансың ахрысы», – дип куйды. «Ие, быел кызны да алып килергә булдым», – диде Керпе. «Авылда бер үзе нишләп ятсын? Әйтәм, аны танышсыман күренә. Ул миңа керләремне дә юып биргән иде бугай әле. Тик менә исемен генә хәтерләмим». «Хәтирә», – диде Вәли. «Әйе, Хәтирә бугай шул. Ну, исәнме, Хәтирә сеңлем? Син нәрсә, мин карт кешегә әйләнеп тә карамыйсың? Бала яныннан китеп булмый, Сибгат абзый». «Хе-хе, нинди зур кызың бар икән, Сөбханалла. Әле күптән генәме үзең дә кичкенә бер кызчык идең, ә киявең таза сәламәтме соң, Сәлим кордаш?» «Киявем хаҗга китеп барды», – дигән булды Сәлим карт теләр-теләмәс кенә. «Нигә шундый кияү сайладың соң үзеңә? Ниткән кияү инде ул, үзе хаҗ кылып йөри, ә хатыны белән баласын без гөнаһлы бәндәләр янына җибәрә». «Әти шаярта гына, Сибгат абзый», – дип сүзгә кысылды Хәтирә. «Минем ирем Төркиягә күченүчеләр белән китте, хәлифә җиренә. Ә сине алырга оныттымы?» «Юк, онытмады. Мине әти җибәрмәде». Сибгат абзый сораулы күз карашын Сәлим картка күчерде. «Әйе, дөрес әйтә. Мин җибәрмәдем», – диде Керпе. «Нигә алай? Нәрсә калган аңанда? Безнекеләр анда тормыш корып җибәрә аламы, юкмы әле, анысы билгесез. Хәтирә монда ичмасам ипигә тук булыр». Сибгат абзыйны бу җавап канәгатьләндермәде булса кирәк. Ул аптыраган бер кыяфәттә әле Сәлим картка, әле Хәтирәгә күз төшереп алды. Ә Хәтирәнең үз-үзен кызгандыртасы килмәде. «Ирем мине кайтып алырга тиеш», – диде. Сәлим карт нәрсәдер әйтергә ымсынып кызына таба борылган иде дә, ләкин ничектер кире уйлады, дәшми калды. Кешеләр таралыша башлады. Бары Сибгат карт кына Хәтирә янында бераз тоткарланды. Яраткан хатынын, өйдә ялгызын калдырып читкә киткән кешене кайда күргәнең бар синең, дип сөйләнде ул. Әгәр ул шулай ташлап киткән икән инде, димәк, аны кире кайтыр дип көтәсе дә юк. Ул анда да үзенә хатын табар. Андый ирне ничү жәлләп торырга. Ә мин сиңа, кызым, менә дигән кияү табып бирермен.
Минем ирем барыбер кайтачак, дип үрсәләнде Хәтирә. Башка әйтер сүз таба алмыйча. Һәм аның күзләренә яшь тыгылды. Юк, кызым, көтмә син аны. Вакытыңны юкка гына әрәм итәсең. Ул арада контор бинасының ишеге шыгырдап ачылды да, бусагада башына кара картуз кигән, бөкре, ябык гәүдәле бер кеше күренде. Сибгат абзый шундук үзенең станы янына шыкты. Сәлим карт белән Вәли дә контор ягына таба борылып бастылар. Картузлы кеше аларны күрде булса кирәк. Туп-туры каршыга килә башлады. Килешли ул үткен күзләре белән як-ягына карана, такта яручыларның ничек эшләүләрен күзәтә иде. Аның бер кулы чулак иде күрәсең, бау шикелле, иң башыннан салынып тора иде. Өстендә озын чабулы, бөрмә билле казаки, аякларында күн итек. Сәлимнәр янына 2-3 адым килеп җитәр-җитмәс, ул туктады да, итек кунышыннан җыелмалы үлчәгеч чыгарып, бер бүрәнәнең пычкы белән ярылмыйча калдырылган төп башын үлчәп карады. Бер вершокка артык калдырылган. Пычкыны тагын 1-2 сызыртып алса ни була инде? Хай, иренчәктә халык, дип мыгырданды ул. Аннары Сәлим картка таба борылып, ачулы гына сорап куйды. Ә сезгә ни кирәк? Эш эзлибез. Нәрсә эшли беләсез? Такта ярабыз. Алай. Күптәннәнме ул эштә эшлисез? Такта яра, менә картаеп беттем инде, барин. Моңарчы бездә эшләгәнегез бар идеме? 2 ел чамасы. Алай, миңа эшчеләр кирәкми, булай да тулган. Тик менә электә бездә эшләгән кеше булганың өчен генә алам. Түләү гадәттәгечә, такта бозылса штраф, бүрәнәнең ярылмыйча калдырыласы башы бик кыска булырга тиеш. Эшләгән эшемне моңарчы беркемдә яманлаганы юк иде, барин, дип җавап бирде Сәлим карт горур тавыш белән. Хуҗа кеше Хәтирәгә таба борылды. Ә бу кемегез? Кызым, минем белән торачак. Ярар, мөмкин. Алайса менә нәрсә. Конторга барыгыз да эшкә язылыгыз. Паспортларыгызны тапшырыгыз. Эш кораллары үзегезнекеме? Әйе, үзебезнеке, барин, һәммәсе дә җитеш. Яхшы, барыгыз. Тик истә тотыгыз. Заводта юк-бар сүз ишетәсе булмыйм. Җанҗалчыларны җенем сөйми. Сәлим карт кызы белән улын ияртеп, казармага таба китеп барды. Сәлим карт эшкә ялланган заводның чынлап торып караганда завод диярлеге дә юк иде. Ярым йорты юнылган бүрәнәләрдән ашыгыч рәвештә бурап куелган һәм бөтен күренеше белән ниндидер зур бер сарайны хәтерләткән машиналар бүлегендә нибары 2 такта яру рамы бар иде. Алары да икесе 2 төрле булып, озын гомер кичереп, тәмам таушалып, искереп беткәннәр иде. Эшләгәндә алар шундый кызганыч тавыш чыгарып шыгырдылар. Әйтерсең лә йылый-йылый кемгәдер ялыналар, үзләрен тынычлыкта калдыруларын сорыйлар. Еш кына алар сикәлтәле юлдан барган арба кебек сикереп-сикереп куялар, чытырдылар, уңга-сулга чайкалалар. Шуннан соң аларны яңа баштан җайларга төзәтергә туры килә иде. Кыскасы, бурамнар икесе дә картаеп беткән инвалидлар сыман иде. Шулай да үткән гомерләре, эшләгән хезмәтләре ихтирамга лаеклы иде аларның. Уйлап карасаң, элеккеге хуҗаларының күпмесен алар кеше иткән бит. Күпмесен байыткан, дәүләтле иткән, йорт-җир, завод хуҗалары итеп әверелдергән. Бу хуҗалар арасында соңыннан миллиончылар булып киткәннәре дә бар. Рамнардагы түгәрәк пычкыларның да шулай ук рәте юк иде. Тешләре сынып, кителеп беткән, күп урыннарына ямаулар салынган, күчәргә беркетелгән җирләренә тимер атламалар кагылган, чөйләр кыстырылган. Двигательнең үзендә дә шундый ук хәл. Ул кырыкмаса кырык җиреннән ямалган, төзәтелгән, эшли башласа, бөтен гәүдәсе калтырый, менә-менә таралып китәр төсле күренә. Бүлек белән Иван исемле, үзе дә такта яру рамнары кебек үк картайган, бетерешкән, бөкресе чыккан бер механик идәрә итә иде. Ул машиналарны үзе әйтмешли старухаларны ифрат ярата. Аларны бала баккан кебек бага, хәтта ял вакытларында да шулар янында кайнаша. Теге яки бу җирен төзәтә, чистарта, майлы иде. Чөнки ул белә, әгәр машиналар ватылса, алар урынына яңаларын алачаклар. Ул чакта инде картның үзенә дә эштән китәргә туры киләчәк. Яңа машиналарны карап эшләтү өчен хуҗага чын механик кирәк булачак.
Заводның хуҗасы Бөкре Чулак Осипов катлаулы тормыш юлы узып, крепостной крестьяннан приказчиклыкка үрмәләгән, аннары тырыша-тырмаша мөстәкыйль сәүдәгәр дәрәҗәсенә күтәрелгән гаять хәйләкәр бер кеше иде. Осипов заводтагы эшне бик оста оештырып җибәргән иде. Искергән машиналарны вакытыннан элек эштән чыгарттырмас өчен, ул машина бүлегендә бары ботаксыз, коры, җиңел бүрәнәләрне генә ярдырта. Ә ботаклы чи бүрәнәләрнең һәммәсен тиеннәр хакына ялланып эшләүче крестьяннар кулына тапшыра иде. Машиналарының гомерен шул рәвешчә азмы-күпме озайтырга тырышып, һәм сезонлы эшкә ябырылып торучы урыс, татар, мари крестьяннарын алдаштырып, ул үзенә акча туплый һәм шул акчага соңыннан чит илдән кыйммәтле, ләкин һәйбәт машиналар алдыртмакчы була иде. Завод янында контор булып, анда хезмәттә бер конторчы эшли, аннары тагын бер азык-төлек кибете дә бар иде. Эш һәм ял вакытлары анык билгеләнеп куелган. Машиналар бүлегеннән ерак түгел урман буена ялланып эшләүчеләр өчен казармалар салынган иде. Сәлим карт үзенең гаиләсе белән шушы элеккеге еллардан ук таныш казармаларның берсенә таба атлап китте. Казармада кеше юк иде. Ишектән килеп кергәч тә аларның борыннарына әчкелтем-төшкелтем җир дымы белән сөрсөгән тир исе килеп бәрелде. Чокыр-чакырлы җир идән, түшәм терәткеч баганалар еллар буе пычрак сеңдерә-сеңдерә каралып шомарып беткән. Урын җир өсләрендә түшәм ярыкларыннан бер өзлексез коелып торган вак таш кисәкләре сибелеп ята. Почмаклардагы кечкенә тимер мичләрдән казарманың буеннан-буена түшәмгә тимер чыбыклар белән беркетелеп озын калай торбалар сузылган. Тәрәзәләрнең күп өлгеләре пыяласыз, җил суык өрмәсен өчен аларны чүпрәк-чапрак белән томалап куйганнар. Төшке аш вакыты җиткәнен белдереп, завод кыңгыравы кагылды. Берничә минуттан бөтен казарма ыгы-зыгы килеп шауларга тотынды. Такта яручылар, ылаучылар, көнлекчеләр, мастерлар, теге карт механик һәм конторда каравылда торучы тагын бер татар карты һәммәсе дә казармага кереп тула башладылар. Эшкә быел гына ялланганнары ишектән керүгә үк туп-туры үз урыннарына юнәлә. Ә берничәшәр ел эшләгәннәре Сәлим карт янында тукталып, аңа сәлам бирә, хәл-әхвәл сораша иде. Менә карт механик та килеп туктады. «Исәнме, Сәлимка? Күптән күренгәнең юк иде», – диде ул, чын күңелдән шатланып. Аннары Хәтирәгә таба борылды да, «Хода рәхмәте белән үз кухаркабызда булган икән», – дип өстәде. Аның бите кырымга буялып беткән булса да, күзләре елмаеп, сөеп карыйлар иде. Галияне күргәч, ул бөтенләй авызын йырды. «Менә монысы артык инде, чибәркәем. Нәрсәгә кирәк сиңа, бала? Дөнья йөзе аларсыз да сукбай, хәерчеләр белән тулы», – диде ул Хәтирәгә. Механик иркә сүзләр әйтә-әйтә Галиягә үрелгән иде дә, бала картның кырымлы йөзен күреп, кычкырып елап җибәрде һәм әнисенең итәгенә сыенды. «Кая тыгыласың, карачкы? Бала түгел, атта өркерлек ич синнән», – дип кычкырды мастер. Бөтен казарма шаркылдап көләргә тотынды. Механик ак тешләрен күрсәтеп, тагын бер елмайды да, кулын селтәп, читкә китеп барды. Әбәт вакыты беткәч, башкаларга ияреп, Сәлим карт белән Вәлидә эшкә чыктылар. Хәтирә исә су алып кайтып кер уа башлады. Урман өстенә кичке караңгылык төште. Кичке аш алдыннан аракы эчтеләр, аннары һәр кайсы үз эше белән шөгыльләнә башлады. Берәүләр төркем-төркем җыйналышып, ятаклары өстендә карта сугарга кереште. Икенчеләре йокларга ятты, кайсысыдыр җыр башлап җибәрде, аңа бүтәннәр кушылды. Ул да булмады, сыздырып уйнаган гармон моңы яңгырап китте. Бөтен казарма эче шау-гөр килде һәм түшәмгәчә төтен белән тулды. Абыйсының һәм әтисенең ятаклары уртасында үз койкасына яткан Хәтирә әле бик озак, казармадагы тавышлар тәмам тынганчыга хәтле йокыга китә алмый азапланды. Бары төн урталарында гына аның күзләре йомылды. Иртәгесен йокыдан торуына такта яручылар килеп үтенә-ялвара аңа бер кочак кер калдырып киттеләр. Тәрәзә артында бер үзлексез вак яңгыр сибәли, бөтен күк йөзе әйтерсең лә булганчык соры төстәге тоташ пәрдә белән капланган. Такта яру заводында ухылдый-ухылдый машиналар үкрә. Алар үзләренең пычкыларын туймас бер комсызлык белән агачка батырып, ярсы-ярсы чиныйлар, улыйлар. Бүрәнәләрне телемнәргә телгәлиләр иде.
Мәхмүд Галәү. Мөхаҗирләр. Егерме җиденче бүлек. Инде менә 3нче кыш рәттән Хәтирә такта яру заводы казармаларында яши иде. Кеше һәр нәрсәгә ияләшә диләр. Хәтирә дә шулай үзенең яңа тормышына ияләшә барды. Эшенә дә ияләште. Такта яручыларның керләрен уды, өс-башларын ямаштырды, ашарларына пешерде. Хезмәте өчен үзләре белеп түләсәләр алды, түләргә онытсалар сорап йөдәтмәде. Тора-бара ир-аттан да ятсынмый башлады. Ирләр үзләре дә аңа ияләшеп беттеләр. Еш кына алар Хәтирә алдында сүгенү сүзләре дә ычкындырып җибәргәлиләр иде. Хәтирә әллә инде үз уйларына батып, аларның ул сүзләрен ишетми кала, әллә ишетеп тә ишетмәмешкә салыша иде. Эш исә Хәтирәне тынычландыра, көндезләрен генә булса да аны кайгылы уйларыннан аерып тора иде. Иртә таңнан ул инде аяк өстендә. Әле су ташый, әле кер уа, әле мич тирәсендә кайнаша, төшлеккә ашмы, бәрәңгеме, яки бүтән берәр ризыкмы пешерә. Аннары ашыга-ашыга конторага барып идән юып кайта, яисә ятагы өстенә менеп утыра да, Галиясенең сүзләрне боза-боза күңелле бытылдавын тыңлап, ямау ямарга тотына. Шулай көн уза. Кичләрен эшчеләр эштән кайткач, казарма яңадан мәхшәргә әверелә. Бетмәс әңгәмә сөйләшүләр башлана, сүгенүләр китә, кайсыдыр карлыккан тавыш белән җырлап җибәрә, кайсыдыр колакларны тондырып гармун акырта. Тик төн җитеп кешеләр йокларга ята башлагач кына Хәтирә ниһаять үзенең уйлары белән ялгызы кала. Кешеләр төрле әкәмәт тавышлар чыгарып гырлый-гырлый каты йокыга талганнар. Тәмәке төтене, кибәргә куелган аяк чолгаулары һәм киез итекләрдән таралган сасы ис тыннарны кыса. Һәм шуларның һәммәсеннән котылырга теләгәндәй, Хәтирә үткәннәр турында уйлана, хыяллана башлый. Төн караңгылыгыннан аның күз алдына кабат Сафа белән Саҗидәнең таныш йөзләре калкып чыга. Менә алар Хәтирәнең башы очына ук килеп, аның йөзенә, күзләренә текәлеп карыйлар. Әйтерсең лә, шулай карап, Хәтирәнең бу кыргый кешеләр арасында хәзергәчә саф килеш сакланганмы, юкмы икәнлеген белергә телиләр. Ул да булмый, җил улавында Сафа тавышы ишетелеп киткәндәй була. Менә без сине алырга кайттык, ди ул. Без сине дә, Галияне дә үзебез белән алып китәргә кайттык, дип өсти аңа Саҗидә тавышы. Хәтирәнең дә җавабы әзер. Кайтып бик әйбәт иткәнсез. Мин инде сезне күрми үләрмен дип курыккан идем. Кызым Галия инде әйбәт кенә сөйләшә башлады. Мине калдырып китмәгез, үзегез белән алыгыз. Сезнең алда күңелем саф минем. Мине алып китегез, дип әйтәсе килә аның. Ләкин әйтәсе сүзләре әйтелми кала. Хәтирә айнып күз алдында яңадан таныш казарманы күрә. Сафа белән Саҗидә бары хыялда гына булган икән. Әнә анда юеш чикмәннәр, алъяпкычлар эленеп тора, ә икенче бер почмакта төн пәриләредәй бер төркем эшчеләр әле һаман бәхәсләшәләр. Ник алдашасың алай, эттән туган нәрсә? Бер шешә куям дип үзең әйттең бит. Ә хәзер койрык булгыйсың. Җитмәсә шапырынган була әле карт шайтан. Ә без дураклар аның сүзенә ышандык. Мин шаярттым гына бит, туганнар, бер тиен акчам юк минем. Әйдә, ялганла. Кабереңгә алып китмәкче буласыңмы ул акчаларыңны? Әти кеше белән абый кеше каты йокыга талганнар. Урам якта үрсәләнә-үрсәләнә этләр өрә. Көн төнгә, төн көнгә алышына торды. Шул рәвешчә сизелмәй генә атналар, айлар үтте. Кыш урталарындарак кинәт кенә Сибгат абзый каты авырып китте. Аны инде терелмәс дип тә уйлый башлаганнар иде. Һәр кайсыбызның язмышы шулай инде. Эшләп йөрерсең дә, фәрештәнең төчкереге дә төшмәгән берәр почмакта үлеп тә китәрсең. Җан биргәндә баш очыңда ясин чыгар кешең дә булмас. Бисмилласыз нисез туп-туры шайтан кочагына барып керерсең, диештеләр эшчеләр. Берәүләр картны авылына кайтарып куярга киңәш итте, икенчеләре күрше авылдан мулла чакыртуны мәслихәт күрде. Өченче берәүләре исә берәр имтымчы яки эшкерүче чакырырга тәкъдим иттеләр. Ләкин киңәшчеләрнең булары да, тегеләре дә үз киңәшләрен эшкә ашырырга ашыкмады.
Ул арада Сибгат абзыйның хәле начарая барды. Ул бер өзлексез саташып ята иде. Бер көнне казармаларны караштырып йөргәндә, авыруны завод хуҗасы Чулак Осипов та күреп алды. Ул шундук картны машиналар бүлеге янындагы караңгы, салкын келәткә күчерергә кушты. Ләкин эшчеләр хуҗаның боерыгын үтәмәделәр. Картны казармада әвәлге урынында калдырдылар. Аны шәһәр хастаханәсенә илтү турындагы уй беркемнең дә башына килеп карамады билгеле. Ә заводның үзендә доктор юк иде. Һәммәсе дә әҗәлгә дары юк, әйдә үз урынында тыныч кына җан бирсен, борчымык дип, карт турында бөтенләй оныткандай булдылар. Алар өчен бу гадәти бер нәрсә булып тоела һәм авыру карт турында үзара сүз чыкканда да алар аны инде теге дөнья кешесе итебрәк телгә алалар иде. Ләкин берсе дә алар уйлаганча килеп чыкмады. Карт һәммәсенең гаҗәпләнүенә каршы терелеп аягына басты. Бу могҗизалы терелүнең бердән-бер сәбәпчесе Хәтирә иде. Сибгат карт авырып киткәч тә, ул беркемгә бер сүз әйтмичә картны карарга багарга кереште. Хәтирәнең тырышлыгы, фидакарлыгы эзсез калмады. Авыру әкренләп булса да һаман сәламәтләнү ягына таба барды. Кызышу, саташулары бетте, тамагына аш су үтә башлады. Моны күргәч, хатын авыру картка булган игътибарын тагын да арттыра төште. Аның өчен хәленнән килгәнчә тәмлерәк ашамлыклар пешерде, аның һәрбер теләген, гозерен үтәргә тырышты. Хәтта төннәрен дә авыру берәр нәрсә сорамый микән дип, уяулы-йоклы хәлдә сагаеп, тыңланып ятарга гадәтләнде. Ниһаять Сибгат карт, тәмам ныгып, тазарып, урын җирдән торып ук йөри башлады. Бу вакыйгадан соң механик Иван дәдәй Хәтирәне аркасыннан кага-кага сөеп, бөтен кеше алдында мактап та алды. «Ну, кайсыгыз анда әйткән иде әле? Ангел безнең пишмакка әйләнеп тә карамас» дип. Менә карады бит. Сибгатны кем терелтте дисез? Салимка кызы. Шулай булгач, ангел кем була инде? Хәтирә. Менә кем ул чын ангел? Шул көннән башлап Иван дәдәйнең җиңел кулы белән Хәтирәне ангел, фәрештә дип атап йөртә башладылар. Шулай ук аңа карата ихтирам, игътибар да арта төште. Ул барында сүгенеп сөйләшүләр дә сирәгәйде. Әгәр дә берәрсе сөйләшкәндә дорфа сүзләрне артыграк кыстыра башласа, аңа шундук төрле яктан «Телләнмә, күрмисеңмени, фәрештә монда» дип кычкыралар иде. Ә инде казарманың берәр пишмагында аракы ичеп яки карта уйнап утыручылар арасында шау-шу кубып, Хәтирә алардан «Зинһар, тавышланмагыз, бала йоклый» дип үтенсә, тегеләр бер юлы шып булалар һәм ярым пышылдап аңа «Борчылма, фәрештә, без тын утырырбыз, кызыңны уятмабыз» диләр иде. Сибгат абзый терелеп бер атнада узмагандыр, кинәт Сәлим карт авырый башлады. Дөрес, авыруы алай куркыныч түгел иде аның. Һәм дус ишләре дә картны Хәтирә ярдәме белән тиз генә аягына басар дип ышаналар иде. Соңыннан бу юрау чыннан да дөрескә чыкты. Ләкин Сәлим карт хаста булып яткан көннәрдә кешеләр Хәтирәнең тагын бер яхшы ягы белән таныштылар. Һәр иртәне авыруга кирәкле бөтен нәрсәләрне җайлап, хәстәрләп куйгач, Хәтирә ирләр киеменә киенә дә абыйсы Вәли белән бергә эшкә китеп бара иде. Абыйсы кузла өстенә әтисе урынына менеп баса, Хәтирә түбәндә Вәли урынын ала. Тотыналар шуннан чаж-да-чож такта ярырга. Хәтирәнең хатын-кыз арасында сирәк очрый торган бу махирлыгына бөтен казарма халкы таң калды. «Карагыз әле, карагыз безнең фәрештәне, теттереп такта яра. Ә без аны чебен тимәс шер итәр дип йөрибез», диештеләр алар елмаешып. Ә завод хуҗасы Осипов «Мондый хатын янында кайбер ирләрнең поты бер тиен» дип куйды. Шушы вакыйгадан соң Хәтирәнең абруе тагын да күтәрелде. Моңарчы егет җилән арасында Хәтирәгә карата үзенә бер төрле дорфа, тыйнаксыз мөнәсәбәт яши иде. Аулаграк берәр җирдә очратсалар, егетләр аны ирештерергә тотыналар. Ирсез күңелсез түгелме? Берәребезгә кияүгә чыкмыйсыңмы дип тәмам йөдәтеп бетерәләр иде. Шадра битле конторчы егет бер тапкыранга туп-туры йөзенә бәреп әйтте. «Былай ялгыз интегеп йөргәнче, әйдә, икәү бергә күңел ачыйк» диде. Хәтта Чулак Осипов та очраткан саен аңа нинди дә булса берәр әдәпсез сүз әйтеп китүне кирәк саный иде.
Хәтирә үзе бу бәйләнү, сагызлануларны кире кага яисә үзенә төбәп әйтелгән бу уятсыз тәкъдимнәрне аңламаган, ишетмәгән булып кылана иде. Хәзер исә аның белән мондый дорфа мөгамәләдә булырга берәү дә батырчылык итмәде. Алай гынамы, кайбер буйдак егетләр чын-чынлап аңа өйләнергә уйлап йөри башладылар. Бу ният-өметне кыюраклары Хәтирәгә үзләре килеп белгертте, ә оялчанраклары дус-иш аша ишеттерде. Ләкин Хәтирәнең җавабы аларның һәр кайсына да бер төсле булды. Минем ирем бар, озакламый кайта ул, мине алырга кайта. Тик кияү егетләр барыбер тынычланмадылар. Әле бүген генә Хәтирәдән кире җавап алган егет икенче көнне аның янына үзенең дус егетеннән яучы булып килә иде. Бер вакытны Халик исемле ниндидер бер егеттән яучы булып Сибгат абзый үзе килде. Бу Халик дигәннәрен бөтенесе дә бик мактап сөйлиләр иде. Ләкин Сибгат абзый да Хәтирәдән ризалык ала алмады. Хәтирәне үз кызы кебек үк яратып йөргән һәм шундый әйбәт егеттән яучы булып килгән Сибгат абзыйны кире борып җибәрү, ниһаять, Сәлим карт белән Вәлинең сабырларын шартлатты. Алар дәррәү кубып Хәтирәгә ябырылды. Әллә кая китеп югалган ул иреңне гүр иясе булганчы көтәргә уйлыйсыңмы әллә? Халик кебекләр юлда аунап ятмый, аңа теләсә нинди кыз барыр иде әле. Без сине кызың белән гомер буе шулай ашатып, тәрбияләп торырга тиешмени? Диделәр. Әтисе белән абыйсыннан мондый сүз ишетү бик кыен булса да, Хәтирә үз карарыннан кайтмады. Аны кияүгә чыгарга берничек тә күндерә алмадылар. Мин бит ир хатыны. Сафа кайткач, мин аңа нәрсә әйтермен? Диде ул. Яз җиткәч, завод эшчеләре әкренләп таралыша башладылар. Берәүләр язгы басу эшләрен эшләшергә дип авылдагы кардәш туганнары янына кайтып китте. Икенче берләре сезонлы бүтән кәсепләр эзләп, боздан арчыла башлаган Идел буйларына сәфәр тотты. Сәлим картта барлы-юклы мал-мөлкәтен җыйнап, улы Вали, кызы Хәтирә һәм оныгы Галия белән үзенең туган-үскән авылына Мәүлә Кылыга юл алды. Көз көне Керпе Сәлимнең авылдан китүенә беркем игътибар итмәгән шикелле, яз көне дә аның кире әйләнеп кайтуына игътибар итүче булмады. Тик урамнан үтеп-сүтеп йөрүчеләр генә аның кыйшык өендә тереклеккә охшаш бер җанлану күреп, «Яз җитте ахрысы, Керпе кайткан!» дип куялар иде. Бу сүзләр шатлыкны да, хәсрәтне дә белдертми. Инде тургайлар кайтты, яисә урманда күке кычкырды дигән шикелле, сүз юктан сүз булсын өчен генә әйтелә иде. 28-нче бүлек. Көннәрдән бер көнне төшке аштан соң әтисе белән абыйсы икесе дә җәйге ял вакытларындагы гадәтләре буенча йокы симертергә тәгәрәгәч, Хәтирә үзенең Галиясен җитәкләде дә инеш буена төшеп китте. Су читендә бодай юучы һәм бәрәңге бакчаларында чүп утаучы хатын-кызларны читтән генә күзәтә-күзәтә, ул яр буйлап барды да, кайчандыр Сафа ие урнашкан югарыгы урамга менде. Урамда бер кеше дә күренми иде. Бары тик баш очында бетерелгән чебен-черки өеренә таба озын муеннарын әле болай, әле тегеләй боргалап, көтүе белән казлар йөри дә, анда-санда аунап яткан юан бүрәнәләр арасында яшел чирәм чимченеп, аяклары тышаулы берничә ат утлап йөри иде. Хәтирә урам буйлап арырак атлады һәм алдындагы тамашаны күреп, бөтен гәүдәсе белән тетрәнеп куйды. Элек Сафа өе торган буш урынга Гыймади карт үзенең башка чыккан улы өчен зур йорт бурасы күтәртеп ята иде. Хәтирә тәмам хәле бетеп, бүрәнә өстенә чүкте. Аның күз алдына яңадан Сафа белән Саҗидәнең таныш шәүләләре килеп басты. Әнисенең болай кинәт кенә буйыгып калуы кечкенә Галияне дә шомландырды күрәсең. Ул әнисенә таба тагын да йылышарак төште һәм зур ачылган күзләре белән аның борчулы йөзенә текәлде. Ниһаять Хәтирә күңелсез уйларыннан айнып, авыр сулап куйды һәм кызын кулына күтәрде дә Җиһан абыстайларга китте. Анда чәй эчеп, туйганчы сөйләшеп һәм елашып утырганнан соң гына ул бераз тынычлангандай булды һәм кичкә таба үз өенә әйләнеп кайтты. Кичкелекне ашап, өйдәгеләр тагын йокыга талгач, Хәтирә баскыч төбенә чыгып утырды. Авыл йоклый иде. Бары кайбер йортларда гына берән-сәрән утлар күренгәли, ләкин бераздан алары да сүнде. Еракта агач тукмаклар белән шап-шып киндер тукмаклаган тонык тавышлар ишетелә.
Кызлар инде бу, үзләренә бирнәлек киндер тукмаклыйлар. Ә менә Хәтирәгә андый шатлыкларны бер кайчан да күрергә туры килмәде. Аның балалык еллары да, кыз чагы да ялгызлыкта аз сүзле, караңгы чырайлы әтисе һәм абыйсы кулы астында узды. Бары кияүгә чыгып, Сафа Саҗидә янында тату яшәгән бер еллык гомере генә, караңгы төн күгендә җемелдәгән якты йолдыз кебек, аның хәтеренә бердән-бер шатлык булып сеңеп калган. Ләкин нинди кыска булды ул бәхет. Һәм аны инде бер кайчан да кире кайтарып булмастыр. Бер кайчан да кире кайтарып булмастыр. Урыныннан да кымшанмыйча бик озак утырды Хәтирә. Бит, кулларына төшеп чагылган ай яктысы тоныкланып калды. Киндер тукмаклаган тавышлар да тынган инде. Сирәк-мирәк кенә этләр өргәләп куя. Күк караңгылыгы әкрен генә эри барып, йолдызлар бер-бер артлы сүнә башлады. Җир өстенә иртәнге чык төште. Хәтирәнең бөтен тәне чирап китте. Аның күлмәгенә чык дым сеңгән иде. Каяндыр салкынча җил исеп куйды. Хәтирә урыныннан торды да өйгә кереп йокларга ятты. Ләкин ул йоклап китә алмады. Тышта инде кояш чыгып килә иде. Аның беренче кыйгач нурлары тәрәзә пәрдәсендәге ярыклар аша өй эченә үтеп, ялтыравык вак тәңкәләр сыман караңгы стена өсләренә сибелделәр. Хәтирә яткан җиреннән торды да тагын урамга чыкты. Авыл инде уянган иде. Морҗа башларында төтен баганалары күренде. Атларын куа-куа кунардан яшүсмерләр кайтты. Казлар ава-түнә атлап инешкә таба төшеп киттеләр. Алар артыннан йокылы күзләрен угалап малай-шалай йөгерде. Көтү куарчак җитеп, бер заман бөтен урам мал-туар белән тулды. Әнә бер сыер капкадан чыгып җитәр-җитмәс шып туктаган да, күши-күши, рәхәтләнеп өйдә каласы бозавын имезеп тора. Хуҗа хатын бер кулы белән бозауны муеныннан кочаклап, икенче кулы белән кире беткән хайванның сыртын дөмбәсли-дөмбәсли, аны тизрәк көтүгә кушып җибәрергә тырыша. Әнә тагын бер малай, дөнья бетереп кычкыра-кычкыра көтүдән качып барган кәҗәсе артыннан чабып китте. Көтүче карт исә бер туктамый чыбыркысын шартлата иде. Шул вакыт Хәтирә көтү китәсе юлга каршы яктан урам буйлап әкрен генә атлап килгән сәләмә киемле бер хәерчене күреп алды. Һавага тузан болыты туздырып барган көтү турысына килеп җиткәч, ул бер авык күздән югалып торды. Аннары тагын күренде. Менә ул ниндидер әбине туктатты. Һәм аның белән нәрсә турындадыр сөйләшеп алгандай булды. Юл күрсәтүен сорый ахры, дип уйлады Хәтирә. Кинәт әби йөзе белән борылып басты да кулын күтәреп Хәтирәләр ягына төртеп күрсәтте. Хәерче шундук әби күрсәткән юнәлеш белән туп-туры Хәтирәләргә таба килә башлады. Хәзер инде аны аермачык күрергә була иде. Чаларган чәч, яңак сөякләре бүлтәеп торган ябык йөз, чуалып, укмашып беткән озын сакал, өс башы да сәләмә, бер аягында киндерә белән бәйләп куелган иске галош, икенчесендә әллә кунычы киселгән читек, әллә кәвеш, аңламассың. Аркасында биштәрле капчык, кулында юл таягы, туп-туры безгә таба килә. Өйдән сәдакалык берәр нәрсә алып чыгасы булыр ахры, дип уйлап алды Хәтирә. Ул арада хәерче карт бөтенләй якын ук килеп, Хәтирә каршына туктады да, таягына таянган килеш күзләрен томырып, аңа карап тора башлады. Ник миңа булай текәлеп катты әле бу, дип уйлады Хәтирә гаҗәпләнеп. Ул инде өйдән садака алып чыгарга дип урыныннан кузгалган иде, ләкин шул чакны карт калтыранган тавыш белән аңа эндәште. Танымыйсыңмыни, Хәтирә? Хәтирәнең йөрәге дерт итеп куйды, тыны кысылды. Сафа. Ие, мин, диде Сафа һәм тамагына төер тыгылып кинәт тынып калды. Аның сакал баскан аш яңаклары буйлап яшь бөртекләре тәгәрәде. Хәтирә исә бөтен дөньясын онытып иренең муенына сарылды. Сафаның кулындагы таягы шап итеп җиргә төште. Шулай кочакланышкан килеш алар шактый озак басып тордылар. Исләренә килгәндә яннарына инде бер төркем бала-чага җыелып өлгергән иде. Я Аллам, күрешергә дә язган икән, диде Хәтирә, бөтен йөзе белән балкып елмаеп. Мин инде әллә ниләр уйлый башлаган идем. Мин үзем дә кайтып җитә алуыма ышанмаган идем. Аллаһы Тәгаләнең рәхим шәфкате булгандыр инде, дип җавап бирде Сафа. Я, әйдә, өйгә керик. Безнекеләр йоклый әле. Кызыңны карарсың. Алар болдыр баскычына менделәр. Урамда бала-чага күбәйгәннән күбәя бара иде.
Ләкин алар юкка гына өметләнеп көттеләр. Сафа бернинди бүләк, күчтәнәч тә алып кайтмаган иде. Ярлы-ябагай Төркиягә күчеп киткән елның көзендә үк Мәүлә Колыга Бохарадан Шәмси мулланың улы Барый Мәхдүм кайтып төште. Аның бәхетенә каршы ул кайткан вакытка Сабирҗан Мәзин авылда ысулы җәдид мәктәбе салдырырга өлгермәгән иде әле. Барый Мәхдүм моңардан бик оста файдаланды. Авылда икенче мулла урынына утыру турында мәхәллә халкыннан тамга җыеп ризалык алды да, Уфага барып, имам-хатиб мөгаллим дәрәҗәсенә имтихан тотты. Аннары өйләнеп остабикәле булып, нәүбәттәге җомгаларның берсендә үзенең һәм остабикәсенең балаларга дәрес әйтү ниятләре барлыгын белгертте. Шулай итеп, иске мәктәп авылның яшь имамы кулына күчте. Бер уңайдан карусыз Әкрәм карый белән Җиһан абыстай да сабак укыту эшеннән читләтелде. Хәер, Әкрәм карый үзе дә, хатыны Җиһан абыстай да моңа артык пошынмадылар. Карый һәрвакыттагыча Худага сыенды, аңардан рәхим шәфкать көтте, ә эшчән, тырыш Җиһан абыстай үзенә бүтән төрле кәсепләр тапты. Әнисенең холкы, табигатендәге барлык яхшы сыйфатларны үзенә алган уллары Исмәгыйль дә картларга зур таяныч булды. Озын, зифа буйлы бу егет үзенең гадәттән тыш тырышлыгы, бернинди авырлыклар алдында да баш имәс ныклыгы һәм өлгерлеге белән яшьтәшләре арасында бик нык аерылып тора иде. Озын, зифа буйлы бу егет үзенең гадәттән тыш тырышлыгы, бернинди авырлыклар алдында да баш имәс ныклыгы һәм өлгерлеге белән яшьтәшләре арасында бик нык аерылып тора иде. Җәйге тәхтил, ягъни каникул вакытында авылга кайтып, ата-анасының кыен хәлдә калуларын күргәч, Исмәгыйль күп уйлап нитеп тормыйча, шундук хәллерәк бер хуҗалыкка батрак булып ялланды. Көне-төне дигәндәй, бер караңгыдан икенче караңгыга хәтле билен язмый эшләде ул. Һәм байга хезмәт иткән арада үз җирендә сөреп чәчәргә өлгерде. Йокы ял күрмәсә күрмәде, әммә аның каравы ул инде көзен үзенең мәдрәсәсенә тыныч күңел белән чыгып китә ала. Әти-әнисе кышын ач ялангач калыр дип курыкмый иде. Сафаның Төркиядән кайтып керү хәбәрен ишеткәч тә, Исмәгыйль шундук Керпе Сәлимнәргә йөгерде. Сәлим картның өе бүген гомердә булмаганча халык белән тулы иде. Хәтирә йөгерә чаба самавыр тирәсендә кайнаша, ә юынып чистарынган һәм өстенә Вәлинең таза киемнәрен киеп куйган Сафа җыелган кунакларга үзенең баштан кичкән маҗараларын сөйли иде. Көмеш төсенә кергән чигәләр, чаларган сакал, бит маңгайны аркылыга буйга йыргычлаган тирән җыерчыклар, булар барысы да Сафаның ил гизеп йөрүләре бик үк татлы булмаганлыгын күрсәтеп тора иде. Сафаның тизе өстендә сары чәчле, зәңгәр күзле кечкенә кызы утыра. Ул әтисе сөйләгәннәрне чынлап торып аңлагандай, аны бик бирелеп тын да алмый тыңлый. Исмәгыйль туп-туры Сафа янына якынлашты, сәлам бирде. «Кара инде ничек үскәнсең, танырлык та түгел сине», – диде Сафа егет белән күрешеп. «Син үзең дә, Сафа абзый, ай-һай, бик нык үзгәргәнсең». «Нишләмәк кирәк, тормыш шулай үзгәртә икән ул, Исмәгыйлем. Мин күргәннәрне күрсәң, син дә шәт үзгәрер идең». Шул рәвешчә хәл-әхвәл сораштырып торганнан соң, Исмәгыйль сүзне Саҗидәгә күчерде. «Саҗидә апаңның вафатына менә 2 ел узып китте инде», – диде Сафа төшенке тавыш белән. Хәлифә туфрагында гүриясе булды. Сафаның тавышы кинәт калтыранып куйды, күзләренә яшь килде. Ул, үзенең елавын күрсәтергә теләмәгәндәй, башын читкә борды. Аның каравы кечкенә Галия ятсынып тормады, кычкырып елап җибәрде. Бер читтә тын гына басып торган Хәтирә дә яулык эше белән күз тирәләрен сөртә иде. Бүлмәдә тирән тынлык урнашты. «Саҗидә апага туган илләрне кайтып күрү насыйп булмаган икән шул», – диде ниһаять Исмәгыйль тынлыкны бозып. «Ә безнең башка авылдашларыбыз ничек анда? Яхшы урнаштылармы?» «Анысын да төгәл генә әйтә алмыйм, Исмәгыйлем. Ни өчен дисәң, минем аннан чыгып киткәнемә 2 ел булды инде». «2 ел? Кайларда йөрдең соң син, Сафа абзый?» «Йөрмәгән җирем калмагандыр, шәт. Хатынымны җирләгәч күп тә үтмәде, минем үземә дә бик хәтәр чир эләкте. Чак кына үлми калдым. Аннары терелгәч туган илгә кайтырга уйладым. Кайту өчен пашпорт алырга дип Истанбулга килдем. Ләкин миңа пашпортны бирмәделәр. Шуннан нишләргә?
Киттем җәяү. Ничә тапкыр чик аша узганмындыр, хәтерләмим. Болгарияда тоткарланырга туры килде. Акчам бетте. Ни юлны дәвам итеп булмый, ни кире кайтып. Эшкә ялландым. Юллык акча тупладым да тагын сәфәр чыктым. Румыния дигән илгә килеп җиткәч, яна акчам бетте. Тагын димәк эшкә ялланып акча әмәлләргә туры килде. Шулай каңгырып йөри шактый вакыт узды. Бессарабиядә бер заман урядник эләктереп алды. Каян килдең, фәлән төгән ди бу. Мин әйтәм, Казан артыннан. Мәүлә Кылыдан эшкә ялланырга килгән идем. Менә пашпортымны җуйдым дим. Шуннан соң мине пашпортсыз әдәм дип ятап белән Казанга озаттылар. Кыш буе шулай бер каладан икенчесенә куалап йөрттеләр. Казанның үзендә дә озак тоттылар. Аннары яна ятап белән безнең булыска күчерделәр. Алланың рәхмәте, ярый әле мине күреп белүче кешеләр табылды. Бабаң Миңлебай хакына дип менә кичәгенәк кенә иреккә чыгардылар. Бүген иртәнге якта авылга кайтып төштем. Күп җафалар чигелде, санасаң, исәбенә дә чыга алмассың. Сафа сөйләүдән туктады. Барлык яңалыкларны бер юлы белергә атлыгып торган Исмәгыйль шундук тагын сорау бирде. Нигә әле син, Сафа абзый, Истанбул турында бер дә сөйләмисең? Матурмы, зурмы ул? Шәкертнең тәмам түземлеге калмаган икән, дип куйды кемдер пычмак яктан. Истанбулдыр инде, Казан кадәре генә булмас. Ничек дип әйтергә сезгә, диде Сафа уйчан төстә. Булай зур, күп халыклы шәһәр ул үзе, тик безнең аңа әллә ничек күңел тартмады. Тар, пычрак урамнар, кая карама өер аш этләр, кешеләре дә ниндидер усал, сөйкемсез, этләрдән дә яманрак. Мәрхүмә Саҗидә Истанбул турында шәһәр түгел бу, эт абзары ди торган иде. Ә мин тагын Истанбулны күреп кайтмакчы булып йөри идем. Мәчетләрен карар өчен барып кайтырга да ярый анысы, бәхәс итмим Исмәгыйлем. Андагы матур мәчетләрне, аларның биек төз манараларын күрсәң, исең китер. Алар шул кадәр күп, кайсына карарга да белмисең. Ә мин мәчет манаралары белән нишлим? Тишемне казыйммыни? Әллә киле сабы итеп тотыйммы? Тыңлаучылар көлешеп алдылар. Безнең шәкертнең теленә эләгергә Ходай язмасын. Әхмәт Сафаным, җире, туфрагы булай әйбәтме соң анда? Дип сорады шул чак түр пычмакта утыручы бер карт. Әйбәтнең дә әйбәте инде. Ни чәчсәң дә гөрләп үсеп китә торган. Чынлап тамы? Тик җирнең әйбәтлегеннән ни файда? Юллар начар, базарлар юк. Үстергән ашлыгыңны сатып булмый. Шулай да, әгәр Саҗидәм исән булса, аннан китәсе түгел идем. Ничек тә җаен тапкан булыр идек. Тагын анда кире китәргә исәп юкмы соң, Сафа абзый? Сафа ни дип җавап бирергә белмичә аптырап калды. Китү-китмәү мәсьәләсе әле аның үзенә дә ачык түгел иде. Әлегә әйтә алмыйм, диде ул. Исмәгыйль Сафага таба тагын да йылышарак төште дә, һич кем көтмәгәндә: Сафа абзый, син чабата үрә беләсеңме? Дип сорады. Кайчандыр белә идем, ә нәрсә? Сиңа бер киңәшем бар. Минемчә, сиңа бер каяда китәргә кирәкмидер, Сафа абзый. Моңарчы газап чигеп йөргәннәрең дә үз гомереңгә бик җиткән. Ә менә без синең белән икәүләп чабата ясарга керешсәк ничек булыр? Озакка сузмыйча, иртәгедән үк башлап җибәрсәк шул эшне, ә? Без икәү үрә торыр идек. Хәтирә апа базарга сатарга йөрер иде. Уракка хәтле шактый вакыт бар бит әле, күпләп ясап куяр идек. Аннары урак урырбыз, печәнен чабарбыз. Беткәнмени авылда эш? Ә кышын ничек? Моңарчы дәшми генә тыңлап утырган Керпе ниһаять телгә килде. Кышның нәрсәсеннән куркырга? Торырга өең бармы? Бар. Мин улым белән барыбер читкә чыгып китәм бит. Ә сез Хәтирә белән икәү биредә кышларсыз, кыш буе кап-чыптар сугарсыз. Мәзиндә әнә мунчала һәркемгә җитәрлек. Хәл белешергә килүчеләр таралыша башлады. Исмәгыйль дә китәргә дип урыныннан кузгалды. Син бүген һәйбәтләп уйла да иртәгә җавабын әйтерсең. Ярыймы, Сафа абый? Диде ул хушлашканда. Кунакларның бер өлешен озатып, тын алырга да өлгермәделәр, бүлмәгә яңалары килеп тулды.
Сафа аларга янә үзенең ил гизеп йөрүләре һәм хәлифә җирендә калган авылдашларының тормыш язмышлары турында сөйләргә тотынды. Сәлим карт белән Вәли икесе дә кияү кешенең кайтуына чын күңелдән шатланганнар иде. Ләкин өйдәге гадәти тәртип бозылу сәбәпле, аларның бу көнне иртәнге йокылары туймый калды. Шуңа күрә, Сафаны күрергә килгән барлык кунаклар таралышып, ул үзе дә абыйларына барам дип чыгып киткәч, Сәлим карт белән Вәли шундук йокларга яттылар. Хәтирә исә ишек яныннан үзенә урын алып, Сафаның кайтканын көтә башлады. Соңгы 2-3 елда беренче тапкыр буларак, бүген ул үзенең Сафасын күңелендә бернинди хәсрәт кайгы кичермичә, аның кайтасына тәмам ышанып, шатланып көтә иде. Туган үскән йорты турысына килеп җиткәч тә, Сафа капкага кадакланган язулы калайга игътибар итте. Анда кәкре-бөкре хәрефләр белән татарча һәм русча «Староста» дип язып куелган иде. Хәер, Сафа моңа артык гаҗәпләнмәде. Чөнки үткән ел вафат булган Фәйзулла урынына Вафаның староста булып калуын ул ишеткән иде инде. Сафа яң капкачны ачып, ишек алдына күз төшерде һәм ирексездән артка чигенеп куйды. Әллә монда ялгыш килеп эләктеме соң ул? Аның каршында алтып Мәхмүд Галәү, Мөхаҗирләр. 29-нчы бүлек. Янә 3 ел вакыт узып китте. Мәүлә Колыга тагын җәй килде. Ләкин бу җәйне бер өзлексез диярлек яңгыр койды да яңгыр койды. Яңгыр астында болыннарда печән чүмәләләре чиреп ятты. Кояш болытлар арасыннан бик сирәк, әллә нигә бер генә күренә дә тагын күздән югала иде. Ә инде 1-2-3 көнгә яңгыр туктап, күк йөзе аязып китсә, бөтен авыл халкы, олысы, кечесе, баласы, чагасы, һәммәсе дә болыннарга, басу кырларга ашыга иде. Андый көннәрдә бер караңгыдан икенче караңгыга хәтле һәммә җирдә кызу эш кайнап торды. Ир-ат башта күтәрмичә печән чапты, әби карчык һәм яшүсмерләр кулларына тырмалар тотып, чабылган үләнне таратып әйләндереп йөрде. Апа җиңгиләр һәм кыз кыркын кипкән печәнне аерым күбә чүмәләләргә җыйды. Ә олырак яшьтәге агайлар болын буйлап тезелеп киткән шул күбәләрне көшел бауларына эләктереп, ат белән тарттырдылар да китерелгән берен бугыл кибәннәргә өйә тордылар. Әвәлге көннәрдә җыелган юеш күбәләрне дә яңадан таратып киптерделәр һәм шул кибәннәр янына китереп аудардылар. Әйләнә тирәдә бер үзлексез чалгы чыңы, атлар кешнәве яңгырап тора, кешеләр сөйләшкән, сабыйлар елашкан тавышлар ишетелә, балалар чыршу килә. Көтеп алынган кояш һәммә кешене дә бер үк төрле хезмәт дәрте белән янарга мәҗбүр итә иде. Менә бер ана күләнкәдә, ягъни күләгәдә ялгызын калдырган сабый баласының ай-ваенна да карамыйча баш күтәрми эшен дәвам итә. Икенче бер хатын авырткан кулын муенына бәйләп таккан һәм таза кулы белән азаплана чабылган печәнне әйләндерә. Аңардан ерак түгел бер агай чалгысын салмак кына селти-селти чаш-чош печән чаба. Кызу кояш нурлары күзенә төшмәсен өчен ул ак киез эшләпәсенә бит турысына чамалап әрекмән яфраклары кыстырган. Әммә күкрәк, беләкләрне рәхимсез кояш барыбер кыздыра. Агай кеше изүләрен чишеп җибәргән, беләкләрен сызганган. Эсседән аның үлеп эчәсе килә. Иреннәре чатнап кипкән, көйгән, шулай да аңа эштән туктарга ярамый. Чөнки аяз көннең һәр минутыннан файдаланып калырга кирәк. Юкса кояшның яңадан яңгыр болытлары артына кереп югалуы бар. Ул чакта инде көт тә тор. Болынны чабып та бетереп булмаячак. Чабылган печәнең дә кипми ятачак. Ә бу инде кыш көне терлек туар ач кала дигән сүз. Шул чакны печән җыеп йөргән бәләкәй генә бер кыз, әллә нинди шатлыклы нәрсә күргәндәй шәрелдәп, «Җиләк, җиләк!» дип кычкырып җибәрде. Ул кулындагы кечкенә тырмасын ташлады да, чүгәли төшеп, үлән арасындагы эре-эре җир җиләкләрен чүпләргә тотынды. Башына тәңкәле калфак кигән һәм шадралары күренмәсен өчен битенә мул итеп иннек кершән яккан буй җиткән икенче бер кыз «Әстәгъфирулла, тәүбә, тәүбә» дия-дия төкеренеп алды да,
әлеге бәләкәй кызга ачуланып дәште. «Һай сине, Миңсылу, котымны алдың бит, җылан күрдең мәллә дип торам», – диде. Ләкин үзе ашамый калырмын дигәндәй, шундук кечкенә кызчык янына чүгәләде. «Шундый эреләр, авызга үзләре керәм дип торалар», – дигән булды ул аклангандай. Ул арада алар янына бер әби килеп җитте. «Сез нишләп монда утырыштыгыз әле? Пешәнне кем җыяр?» – дип мыгырданды ул. Ләкин кызарып пешкән җиләкләрне күргәч, аның да сабыры җитмәде. «Һай, бу Миңсылуны әйтәм! Җәһәнәм тишегеннән дә күреп алыр! Нинди җиләклек тапкан бит! Кара син, нинди эреләр!» – диде, шул ук җир өстенә чүгәләде. Иреннәре кибеп ярылган баягы агай да, болардан күрә чалгысын бер читкә куеп, үлән арасыннан җиләк эзләргә кереште. Шул вакыт болын уртасындагы әрәмәлек арасыннан яшь бер хатын чыкты. Һәм кулын авызына куеп яңгырауык тавыш белән: «Чәй әзер, тизрәк килегез!» – дип кычкырды. Олылар шундук әрәмәлеккә таба юнәлделәр. Атын ашык-пышык кына тышаулап куйгач, Сәләхи карт та алар артыннан иярде. «Тиз, бик тиз тотарга кирәк эшне», – дип сөйләнде ул барган көйгә. «Чәйне эчик тә тагын эшкә керешик. Кояш безне көтеп тормас. Бар да Ходай иркендә шул. Ул боерса, һәммәсенә өлгерербез». Чабылган үлән өстеннән ашыкмый гына атлый-атлый һәм аяк астында күренгән җиләкләрне авызга алып каба-каба, һәммә кеше әрәмәлеккә таба юл тотты. Чабынлык җирдә бары Миңсылу гына утырып калды. Әрәмәлектәге зур казанда инде куе такта чәй салынган су кайнап тора иде. Һәр кайсы агач коштабакка мөлдерәмә тутырып кайнар чәй агызды һәм аның өстендә йөзеп йөргән берән-сәрән черкиләрне бармаклары белән алып ташлаштыргалап, өрә-өрә эчәргә кереште. «Вакытны әйтәм, бигрәк тиз уза. Инде әнә өйлә дә килеп җиткән, көтү су буена төшеп бара», – дип куйды Сәләхи карт. Болын башыннан иген басуларына таба култык сыман йырып кергән киң, тирән бер чокыр сузыла иде. Халыкта ни өчендер ике төрле исем белән Лашман елгасы яки Корбый чишмәсе дип аталып йөргән бу тирән чокыр исемнәреннән үк күренгәнчә заманында зур агым сулы елга булган диләр. Ләкин тора-бара аның суы саеккан, чүпләнеп, төбенә ләм утырып һәм ярлары ишелеп, агудан бөтенләй диярлек туктаган. Аннары ярның сөзәк урыннарына җәелеп, үтеп чыккысыз бер сазлык хасил иткән. Кайчандыр яр кырыйларында үсеп утырган тупыл, усакларның һәм шымырт агачларының хәзер анда әсәре дә юк инде. Алар барысы да сазлык, су уртасында калып һәлак булганнар. Бары тик чокырның чишмә бәреп чыккан калкурак бер урынында гына кешене күтәреп торырлык коры җир кисәге сакланып калган. Печән чабучылар бу урынга су алырга килеп йөриләр иде. Чокырның каршы як битеннән көн саен өйлә вакытларында сазлыкка су эчәргә көтү төшә. Терлекләр баткак җиргә аяклары белән сакланып кына баса-баса, анда-санда утырган агачлар арасыннан әкрен генә инкелгә таба атлыйлар. Иренчәк сыерлар ара-тирә туктап, кырчаңгылы янтыклары белән агач кәүсәләренә ышкынып торалар. Ә җитез аяклы тиктормас кәҗәләр яшерәк агачларның йомшак кайрыларын кимерә-кимерә көтүнең алгы сафында баралар. Инкел урыннарда җыелып торган яшькелт, булганчык су читләренә дә беренче булып алар барып җитәләр. Кайчакны көтү төрле якка таралышып, үзәнлеккә бик эчкәре кереп китә. Аеруча баткак, хәтәр урыннарга барып чыга. Андый чакта көтүчеләрнең хәле бик мөшкел инде. Алар терлекләрне баткаклыктан куып чыгара алмыйча тәмам гаҗиз булалар. Елга өсте елдан-ел туташ саз үләне белән каплана бара. Шуның белән бергә аның алдавыч хәтәр урыннары да күбәйгәннән күбәя. Болын башыннан караганда елга һәркемгә ачык күренә иде. Сәләхи картның сүзләрен ишеткәч, барысы да шул елга ягына таба борылып карадылар һәм яр буенда таралышкан терлек көтүен күрделәр. Шул вакыт яр өстендәге учарланып үскән карама агачы күләгәсенә көтүче карт белән бер яшь хатын һәм тагын сары чәчле кечкенә бер кыз бала килеп туктадылар. Көтүче карт үзенең иң башына атландырып салган чыбыркысын һәм аркасындагы биштәр капчыгын җир өстенә куеп, билендәге кечкенә чәйнеген чишеп алды да аны янәшәсендә басып торган хатынга тоттырды. Аннары аяк-кулларын як-якка ташлап агач төбенә сузылып ятты.
Хатын кеше чәйнекне алып чишмәгә төшеп китте, ә кыз бала учак ягар өчен якын тирәдән чыбык-чабык җыярга кереште. Бераздан инде учак өстеннән төтен күтәрелеп, ялкын телләре чәйнекнең корымлы төбен ялый башлаган иде. Хатын кеше кызны үз янына чакырып алды да: «Кызым, бар әле, әнә теге мүкләк сыердан бераз сөт савып кил», – дип, аның кулына коштабак тоттырды. «Әйем, бармыйм, мин куркам», – диде кызчык. «Карышып торма, кызым, бар», – дип сүзгә кушылды карт көтүче. «Нәрсә шул мүкләктән куркып торырга? Хуҗасы Ибрай төсле бик күндәм, юаш хайван ул. Бар, курыкма, әниең бераз ял итеп алсын». Кызчык иреннәрен турсайтып урыныннан кузгалды. Хатын ул арада кайнап чыккан чәйнеккә бер чеметем такта чәй салды да, җир өстенә шакмаклы ашъяулык җәеп ипи турап куйды. Аннары кызы алып килгән сөтне чәйнектәге чәйгә агыза-агыза: «Чәй әзер, атасы, торсаң да ярый», – дип, карт көтүчегә эндәште. Шул вакыт кинәт көтү эчендә ниндидер ыгы-зыгы купты. Кәҗәләр нәрсәдәндер өреккәндәй колакларын торгызып, як-якка каранырга тотындылар һәм беренче куркыныч туу белән качарга әзерләнделәр. Сарыклар, куркынган тавыш белән бакырып, җирдә күшәп яткан ялкау сыерлар өстеннән сикерә-чаба уңга-сулга ташландылар. Хатын кеше дә шикләнеп калды. Коты алынган кечкенә кызчыгын күкрәгенә кысып кочаклады да: «Кара әле, атасы, нәрсәдер көтүне өркетте», – диде. «Әнә тегендә агач артында кемдер басып тора бугай», – дип өстәде ул аннары, кулы белән агачлыкка төртеп күрсәтеп. Көтүче карт урыныннан сикереп торды да, чыбыркысын алып, хатыны күрсәткән якка таба атлады. Агачлар арасыннан бер ят кеше килеп чыкты. Көтүче карт аны күргәч тә ярты юлда туктап калды һәм: «Кил монда, нәрсә агачлар арасында качып пысып йөрисең? Көтүне куркытасың ич», – диде. Ят кеше килергәме юкмы дигәндәй беравык икеләнеп торды, аннары тәвәккәл адымнар белән көтүче картка таба якынлаша башлады. Көтүче карт кире карама төбенә әйләнеп кайтты да, чыбыркысын бер читкә ташлап, чәй табыны янына килеп утырды. Көтүдәге терлекләр тынычланган иде инде. Хатын чәй ясарга кереште. Ул арада теге ят кеше килеп тә җитте. Ул үстенә чикмән сыман бер нәрсә кигән һәм аны бил турысыннан каеш белән буып куйган иде. Аягында үкчәләре кыйшайган йыртык күнитек, башында бүрек, бөтен битен куе кара сакал төк баскан. Шулар арасыннан үткен елтыр күзләре генә күренеп тора. «Терлекләрне өркеткәнмен икән шул, ачуланмагыз инде, туганнар», – диде ул. «Кая барыш, каян килеш?» – дип сорады көтүче, ят кешегә күтәрелеп карамыйча гына. «Мусафир мин, ерактан киләм. Күләгәдә бер кавым ял итеп алмакчы булган идем. Зрәгә генә курыкканбыз икән алайса. Без әллә берәр йырткыч-фәләнме дип уйлаган идек. Әйдә утыр, аяк өсте басып торма». «Я, кызым, чәеңне тизрәк эчеп бетер. Кунак абыеңа савыт кирәк әнә», – диде хатын да кечкенә кызын ашыктырып. Мусафир кеше көтүченең утырырга кыставын әйтерсең лә бөтенләй ишетмәде дә. Баскан урынында тик басып торды. Аның йөзендә гадәттән тыш бер гаҗәпләнү чагыла иде. Көтүче карт аның болай дәшми торуының сәбәбен аңлый алмыйча, чынаягы белән кулындагы ипи кисәген бер читкә этәреп куйды да, башын күтәреп юлчыга карады. Шул ук минутта аның йөзендә дә гаҗәпләнү билгесе чагылды. «Кара әле, бу син түгелмесең, Сафа?» – диде кинәт Мусафир. Көтүче карт урыныннан сикереп торды. «Ә син Фәхриме?» «Шул үзе. Мин качып кайттым». Алар күз яше аралаш бер-берсенең кочакларына ташландылар. Хатын белән кечкенә кыз тын калып аларга карап тордылар. «Мин синең Сафа икәнеңне Хәтирәне таныгач кына чамаладым», – диде Фәхри. «Бик нык үзгәргәнсең, Сафа. Ни булды сиңа? Нигә сез монда?» «Язмыш шулай булды инде. Менә 3нче елым көтүче булып йөрим. Кышын чыпта кап сугам, җәен менә үзең күрәсең. Миңлебайлар нәселендә көтүче булыр дип кем уйлаган? Элек булса, мин үзем дә ышанмаган булыр идем. Ә хәзер инде күнегелде шикелле. Абый кебек карым булып яшәгәнче, көтүең 1000 мәртәбә артыграк. Абыең дигәннән, ул нишләп ятасың?» «Нишләсен, һаман бай. Менә 3-4 ел староста булып йөри инде. Тиздән шәт старшина урынына да үрелер. Хәзер аңа бу җитәрлек түгел, кая ул?»
Карале, нәрсә һаман аяк ура басып торабыз соң әле? Әйдә утыр, чәй эчәрбез. Шунда үзең турында да сөйләрсең. Ничек шулай ишкын алдың син? Сөйлә әле. Бу турыда барысын сөйләсәң, бик озакка сузылыр, Сафа дус. Кыскасы, җае чыкты инде. Үткән елны көз көне булды ул хәл. 2 урыс егете белән бергәләп качтык. Бөтен Себерне җыя уздык. Бер мәртәбә чак кына эләкми калдык. Баштан һәммәсе кичте. Ачыктык та, туңдык та, хәтта хәер сорашырга да туры килде. Ара-тирәк көнлекче эшләре дә чыгып куйгалады. Менә шулай миһербанлы кешеләр ярдәме белән ничек кирәк алай тере калдык. Каторда чакта безнең белән бер укымышлы кеше утырды. Һай, әйбәт кеше дә иде инде. Төннәр буе ниндидер китаплар укып, язып утыра торган иде. Ул да шулай безнең шикелле кайдадыр бунт күтәргән өченме, әллә халыкны патшага каршы котырткан өченме, каторга эләккән икән. Менә шул әдәм качарга күндерде безне. Ул булмаса без, бәлкем, әле дә булса каторда чиреп ятар идек. Әйтәсе дә юк, шәп кеше иде. Ләкин озак яшәмәде, үлде мескен. Урманнар буйлап тегендә, монда качып-посып йөрүләргә түзә алмады, авырып китеп һәлак булды. Кабере дә шул караңгы урманнар эчендә калды. Аннары мин бергә качып киткән икенче иптәшемнән дә аерылдым. Ул бер тарафка китте, мин үз ягыбызга. Күп газаплар күрелде. Һәммәсен бер юлы сөйләп бетерерлек тә түгел. Бүтән бер вакытны иркенләп сөйләрмен әле. Инде син сөйлә, ни булды сиңа? Ничек син шулай көтүче хәленә төштең? Саҗидә кайда? Саҗидә исеме яңадан үткәннәрне күз алдына китереп бастырды. Саҗидә чит-ят җирләрдә вафат булды. Без бит Төркиягә күчеп киткән идек. Хәтирә монда калган иде. Тик берсе дә без уйлаганча барып чыкмады. Үзең әйтмешли, барысын сөйләсәң гомерең җитмәс. Кыскасы, Саҗидәне җирләгәч, Хәтирә белән кызымны алып китәргә дип, монда кайттым. Менә үзең күрәсең, кабат китеп булмады, шушында торып калдым. Калганыма үкенмим. Ни дисәң дә, үз илеңдә яшәү тынычрак. Нәрсәгә безгә ул Төркия? Мин анда бер нинди яхшылык күрмәдем. Төркиягә без бар әйберләребезне сатып киткән идек. Менә хәзер дә коры кул белән утырабыз, чәчәр җиребез юк. Яшәп ятабыз шулай бер көйгә. Көтүче булганыма бер дә гарьләнмим. Хурлыклы бер нәрсәсе дә юк аның. Көн озын кырда, саф һавада, начармыни? Мин моңа шатланам гына. Әйе, иректән дә кадерле нәрсә юк дөньяда, дип куйды Фәхри. Ул ирек миңа бик кыйммәткә төште. Менә кара. Фәхри күн итеген салды да аягының үкчәсен күрсәтте. Үкчәдә бер нинди йомшак ит әсәре булмыйча, аның тырпаеп торган сөяген юкка гына элпә, яңа тире каплаган иде. Умырттырган идеңмени? Озак газап чиккәнсеңдер, дип сорады Сафа. Авыр чагы үтте инде. Башта бик хәтәр иде. Шикмән чабуын йыртып бәйләргә туры килде. Төзәлгәнче шулай йөрдем. Сине монда мәңгегә югалган кешеләр хисабында саныйлар, диде Сафа. Хәтта Мәфтуха апа да сине башка күрермен дип өмет итми башлаган иде инде, диде Хәтирә өстәп. Мәфтуха? Алар ничек торалар? Исән саулармы? Сөйләгез, Аллаһ хакы өчен. Мин алар турында сорашырга да куркып тора идем әле, диде Фәхри дулкынлануын яшермичә. Булай ярыйсы гына торалар. Һәммәсе дә исән саулар, чирләмиләр. Балаларың үсеп бетте инде. Мин бүген Мәфтуха апаны күргән идем. Ул болында булырга тиеш, диде Хәтирә. Сафа аягүрә торып басты да болын ягына күзләрен текәде. Әнә анда Сәләхи абзыйның биясе күренә. Башкалар да димәк шунда булырга тиеш. Бар ашык, әбәт вакытларына өлгерәсең әле. Фәхри инде аяк өсте тора иде. Кайдалар? Әнә күрәсеңме әрәмәлекне? Шуның янында. Әһә, күрдем. Ярый, дуслар, сыегыз, якты чыраегыз өчен рәхмәт. Мин үзебезнекеләр янына киттем, диде Фәхри. Һәм чыкыр аша болынга карап йөгерде. Саграк бул, Фәхри, бик хәтәр баткаклык монда. Өстәнрәк алдырт, дип кычкырып калды аның артыннан Сафа. Көтелмәгән бу очрашу Сафа белән Хәтирәне шул кадәр дулкынландырган иде. Алар хәтта табындагы ризыкны да ашамадылар. Табынны җыеп, ризыкларны кире капчыкка салып куйдылар да,
әвәлгедән килгән гадәтләре буенча бераз ял итеп алмакчы булып чирәм өстенә сузылдылар. Әммә өчесеннән бер Галия генә ятуга ук йоклап китте. Ә Сафа белән Хәтирә Фәхри турында сөйләшеп үткәннәрне, Саҗидәне искә төшереп, йокы вакытын тын гына гәп корып уздырдылар. Шулай йокысыз гына ял итеп алгач, Сафа торып чыбыркысының очын көтү ягына таба аттырып бер шартлатты да: «Хайт, хайт, кузгалыгыз!» – дип сөрән салды. Көтү кыймылдашып куйды. Башта кәҗәләр торды, аннары сыерлар һәм сарыклар кузгалды. Хәтирә Галияне көч-хәл белән генә уятып, кулыннан җитәкләде дә көтү һәм ире артыннан иярде. Йокысы ачылмаган Галия әнисенең кулына бөтенләй асылынып дигәндәй барды. Аның күз алдында әле һаман Фәхринең умырылган үкчәсе шәүләләнеп тора иде. Фәхри әрәмәлеккә барып җиткәндә, аның гаиләсе төшке ашны төгәлләп табын яныннан торып килә иде. Аны берәү дә танымады. Кечкенә Миңсылу хәтта ят кешене күреп куркып калган иде. «Курыкма, кызым, мин синең әтиең бит», – диде аңа Фәхри. Әммә Миңсылу аны аңлап җиткермәде. Кызы артыннан әрәмәлектән чыгып килгән Мәфтуха башта Фәхринең бу сүзләрен ялгыш ишеттемме әллә дип уйлады, аннары аңа таба текәлеп карап торды да, кинәт шатлыктан кычкырып җибәреп, мосафирның муенына барып сарылды. Шундук бүтәннәр дә йөгерешеп килеп җиттеләр, күрешү, кочаклашу башланды. Печән чабу турында бөтенләй оныттылар, эшне искә төшерүче дә булмады. Агач күләгәсендә утырышып, барысы да берсен-берсе бүлдерә-бүлдерә Фәхригә сораулар яудырга тотындылар. Бары тик яшь килен генә бер читтә сүзгә катышмыйча үз алдына тыңлап торды. Бу сөйләшү бәлкем бик озакка сузылган булыр иде, ләкин шул чакны Сәләхи карт әйтеп куйды: «Монда сөйләшеп сүз бетмәс. 7 ел эчендә күңелдә күп моңзар җыелган. Җигегез атны, өйгә кайтабыз. Алла боерса, эшне иртәгә дә төгәлләрбез. Күп калмады инде», – диде. «Син ни сөйлисең, бабай? Эшне алай ташлап китәргә ярыймыни?» – диде Фәхри каршы килеп. «Сөйләшергә өлгеребез әле, ә хәзер әйдәгез, эшләп алыйк булмаса. Печәнеңне чабып бетермичә, көпә-көндез өеңә кайтып китсәң, кешеләр күзенә ничек күренерсең? Кая, миңа да чалгы бирегез дә чаба башлыйк. Инде бөтенесенә дә өлгерербез. Мин бөтенләйгә дип кайттым, димәк, кул кушырып утырырга җыенмыйм». Фәхригә каяндыр буш чалгы табып бирделәр, ул чикмәне белән бүреген салып ташлады да каенисе артыннан басты. Шулай аллы-артлы тезелешеп алып та киттеләр. Үлән белән бергә җир өстенә ятып барган, кызарып пешкән җир җиләкләренә бу юлы игътибар итүче дә булмады. Кич җиткәндә печән чабылып бетте. Атны җиктеләр дә арбага төялешеп кайтырга чыктылар. Фәхри үзенең Мәфтухасы белән янәшә утырган иде. Моннан 7 ел элек ташлап киткән таныш кырларны, басуларны ул юл буе кымсызланып карап кайтты. Икенче көннең иртәсендә инде аның кайтуы турындагы хәбәр бөтен авылга таралып өлгергән иде. Арада төрле имеш-мимешләр дә колакка чалынды. «Ишеттегезме? Катаржан Фәхри кайткан. Тагын авылны болгата башлар инде. Нәрсә аның белән баш катырып торырга? Бәйләп арбага салырга да булыска илтеп тапшырырга кирәк». Мәхмүд Галәү. Мөхаҗирләр.
30 бүлек. Яз килеп җитәр-җитмәс үк, авылга бер артлы кыш буе читтә сезонлы эшләрдә йөргән агай-эне кайта башлый. Казаннан артсыз чаналы извозчиклар, барабызлар, Семипалат һәм Оренбурдагы сугымханәләрдән терлек суючылар, ярминкәләрдә, татар сәүдәгәрләрендә, төрле яллы хезмәттә кыш уздырган көнлекчеләр Россиянең вак һәм эре шәһәрләрендә я дворник, я кучер, ат караучы, я каравылчы булып эшләгән крестьян агайлар кайтып керә. Соңга таба көннәр җылынып, су юлы ачылгач һәм җиңел, сәләмә киемнән дә ерак юлга чыгарлык була башлагач, ярлы ябагайга да кайтырга нәүбәт җитә. Булары Сабирҗан мәзин өчен төннәр буе күзләрне шикрәйтә-шикрәйтә, чыптакап сугып утырырга теләмичә, көздән үк кайда да булса читтә ялланып эшләргә чыгып киткән кешеләр. Алар кышны Урал һәм Донбасс күмер шахталарында, Бакуның нефть, Әстерханның балык промыселләрендә яки төрле завод-фабрикаларда эшләп уздырганнар. Аларның авылга кайтулары да кайтырга бик кирәк булганнан түгел, бәлки бер гадәт кенә. Үзләре белән алар бер кайчанда акча алып кайтмыйлар, һәм халык уракка төшкәнче атналар, айлар буе бер эшсез урамда трай тибеп йөриләр. Яшь җилкенчәккә катышып, уен-көлке сөйләшәләр, төрле мәзәкләр оештырышалар, җырлашалар, шаулашалар. Каян кайтты шул зимагурлар? Алар югында Алланың рәхмәте нинди тыныч рәхәт иде. Инде хәзер бөтен авыл асты өскә килер, диләр картлар зарланышып. Җәй көне җыен бәйрәм алдыннан акчалы маллы кешеләр, приказчиклар, эре сәүдә йортларының вәкаләтле әдәмнәре кайтып төшә. Алар кайткач, ыгы-зыгы, шау-шу тагын да күбәя. Әммә бу юлы инде картлар зарланышмыйлар. Чөнки тегеләр уңга-сулга акча чәчәләр, садака өләшәләр, кунак мәҗлесләр җыялар, закат дигән булып мулла мәзин халкына чәй, шикәр, чапан чалма, бишмәтлек ише нәрсәләр бүләк итәләр. Туган-тумача да өлешсез калмый. Кайсысына түбәтәй, кайсысына баш яулыгы яки әле күптән түгел генә эшләнә башлаган яңа төр ситсыдан күлмәклек бирелә. Шулай ук йөзем, хөрмә шикелле җимешләр дә күпләп өләшенә. Аннары туйлар башланып китә. Әсмә остабикә бу туйлар вакытында үзенең чигү тегүдә иң маһир кызларын югалта. Хәйләкәр кияүләр киресенчә. Оста кулы яшь кызларга өйләнеп, бушка эшли торган йорт хезмәтчеләренә ия булалар. Авылның яшьрәк егетләренә дә кармак салалар. 1-2 елдан кеше итәрбез дип вәгъдәләр биреп, сәүдә әһелләре аларны бушка эшләү шарты белән приказчик булып читкә китәргә өндиләр. Барысыннан да соңга калыбрак авылга иң мөхтәбәр кунаклар, сату эшендә баеган зур акчалы, дәүләтле сәүдәгәрләр кайта. Андыйлар күп түгел, бөтен авылга 2-3 кенә бертек. Алар гадәттә Мәкәрҗә ярминкәсенә барышлый гына сугылып, авылда атна-10 көннән артык тормыйлар. Булары инде үзләрен бөтенләй башкача тота. Уңга-сулга акча өләшеп, юклы-барлы бүләкләр таратып йөрмиләр. Күз бияуның аларга хаҗәте юк. Чөнки халык аларның байлыкларына булай да ышана. Мулла белән мәзингә садака бирәләр дә вәссәлам. Бу садаканың күләме гадәттә бирүченең үз дәрәҗәсе һәм алучыга мөнәсәбәте белән билгеләнә. Аннары алар бөтен төбәккә шауларлык берәр гаҗәеп эш эшләп ташлыйлар да ярминкәгә китеп баралар. Тик авыл кешеләре генә аларның бу кайтып китүләре турында бик озакка хәтле сөйләп йөриләр. Быел да урак өстендә Мәүлә Колыга шундый мөхтәбәр кунакларның берсе кайтып төште. Сабирҗан мәзиннең абыйсы Мустафа бай иде бу. Аның кунак булып кайтуы турындагы хәбәр авылга бик тиз таралып өлгерде. Берәүләр бу хәбәрне көндез кырда эшләгәндә үк ишеткәннәр иде. Икенчеләре кичен эштән кайтканда белделәр. Сабирҗан мәзиннең кунак төшем булганда гына ачыла торган ак өе тагын җанланды. Тәрәзә капкачлары иңләп ачып куелды, бүлмә матчасына зур асылмалы лампа эленде. Бөтен урамга майда кыздырылган тәмле пәрәмәч исе таралды. Урамдагы бала-чагалар ябышкак конфет, буяулы арзан прәннекләр ашап, авыз борыннарына кадәр тәмам пычранып беткәннәр иде. Шул ук вакытта авыл халкы арасында Мустафа бай турында мондыйрак сүзләр дә ишетелде. Анын ни өчен болай бер урыннан икенче урынга чабып йөри дисең? Чөнки акчасы күп. Аңа нәрсә? Кибетендәге арышы җиргә кыелып ятмый ич.
Берәүсе хыялланыбрак әйтеп куйды. Үткән кайтуында бик шәп булган иде. Бөтен авылны пылау белән сыйлаган иде, диде. Бу сүзләр фәрештәнең амин дигән чагына туры килгәндерме, әллә Мостафа байның үзенә барып ирешкәндерме, анысы билгесез. Әмма ул үткән кайтканындагы кебек үк бу юлы да авыл халкын пылау белән сыйларга булды. Сабирҗан мәзиннең парат җигелгән ике арбасына салып, кайдандыр галәмәт зур казаннар китерелде. Базардан капчык-капчык дөге һәм куй майы сатып алынды. Аннары дистәгә якын сарык суеп, кич кырын бөтен авыл халкына. Иртәгә җомга намазыннан соң Мостафа бай авылның барлык ир-затын пылау мәҗлесенә чакыра, дип хәбәр тараттылар. Икенче көнне иртүк инешнең аргы ягында учаклар ягып җибәрделәр. Пылау пешерү эше Әкрәм карыйга тапшырылды. Хатын-кыз дөге юа һәм кишер турый иде. Илә вакыты җитәр-җитмәс үк ирләр мәчеткә агыла башлады. Беренче булып бүген кырга эшкә чыкмаган өлкән агайлар килде. Алар башларына кирләнеп, искереп беткән чалмалар чорнаганнар. Аякларына тишек-тошык каталар кигәннәр иде. Арада ялан аякка агач башмаклар эләктереп килгәннәре дә күренә. Барысы да кара җиләннән. Аннары кырда эшләүчеләр килә башлады. Буларның күпчелеге тәһарәтне инеш суы белән генә алганда туп-туры мәчеткә ашыккан. Тик кайберләре генә өйгә сугылып, өс-башын алыштырып килгән иде. Сабирҗан мәзин яңгыравыклы тавыш белән җомга азанын әйткәндә, мәчет ишегендә иң соңгы кешеләр күренде. Алар намазга кичегүдән куркып, тәһарәтләнергә дә онытканнар иде. Әкрәм карый да пылауны пешереп, казаннарны өстән юрганнар белән каплады да мәчеткә ашыкты. Җомга намазы бик озак дәвам итте. Намазда башыннан ахырынача Шәмси мулла улы Барый Мәхдүм имамлык итте. Ул башта Мостафа бай хөрмәтенә бик озаклап, дога аятлар белән аралаштыра озын итеп хөтбә укыды. Аннары Коръән укырга нәүбәт җитте. Гадәттә җомгаларда бу эшне Исмәгыйль шәкерткә тапшыралар иде. Әмма бүген Коръәнне Барый Мәхдүм үзе укыды. Гыйбадәтнең болай озакка сузылуы халыкны тәмам ялыктырды. Күбесе намаздан битәр үзләренең кырда калган эшләре турында борчылып уйлана иде. Борчылмаслык та түгел шул. Әнә кояш ничек кыздыра. Әгәр игенне хәзер үк җыеп алмасаң, тиздән ул бөтенләй коела башлаячак. Шуңа күрә пылауны ашыйсы да тизрәк басуга чыгып чабасы иде. Ниһаять, җомга намазын төгәлләп мәчеттән чыктылар да, зур бер төркем булып, инеш аръягына карап юл тоттылар. Иң алдан Мостафа бай белән Шәмси мулла атлый. Алар артыннан Сабирҗан мәзин, Вафа старысты, Әкрәм карый, Исмәгыйль шәкерт һәм башкалар ияргән иде. Тимерчелек яныннан узганда, тимерче урыс агай бер кашык пылау өчен кем инде кызу урак өстендә шулай эш ташлап йөри дигән сыман, крестьяннар төркеменә сәерсенеп карап торды. Аннары төркем күздән югалгач, тимерчелеккә кире кереп, бүленгән эшенә тотынды да, башын чайкый-чайкый үз алдына: «Махан тыгынырга киттеләр», дип мыгырданды. «Аракысыз нинди сый инде ул?» – диде тимерче ярдәмчесе аңа җавап биргәндәй. Инеш буендагы зур алан өсте төрле төстәге шакмаклы ашъяулыклардан чуп-чуар булган иде. Уртадагы ашъяулык бигрәк тә күзгә ташлана. Аның тирәсенә келәмнәр җәеп, көрпәләр салып чыкканнар. Казаннар янында төрле шәкелдәге эреле-ваклы, әле бүген генә өй борынча җыеп алынган савыт-саба өемнәре тора. Шунда ук казаннар тирәсендә пешекче хатыннар кайнаша, аларга тегене-моны кушып Әкрәм карый йөри иде. Мулла мәзин, куштаннар келәм җәюле ашъяулык тирәсенә, көрпәләр өстенә утырыштылар. Калганнар турыдан-туры җиргә, чирәмгә чүгәләде. Мостафа бай һәммә кеше утырышы беткәч, горур бер кыяфәт белән күкрәген киереп, Шәмси муллага ым какты. Тегесе, шуны гына көткәндәй, башын кырын салды да, чайкала-чайкала көйләп, Коръән укырга тотынды. Коръән укылып беткәч, сәдакаләшү башланды. Карт мулла белән яшь муллага Мостафа бай берәр алтын сунды. Әкрәм карый, Исмәгыйль шәкерт, Вафа старысты 5 сум, куштаннар һәм мәчет картлары 1 сум алдылар. Сабирҗан мәзин белән аның өлкән улы мәҗлестәге башка кешеләргә дә Мостафа бай исеменнән һәрберсенә 20 тиеннән садака өләшеп чыктылар. Халык кулларны дәррәү югары күтәреп, битне сыйпап дуга кылды.
Төрле яктан Мостафа бай исеменә Аллаһы Тәгалә сиңа меңе белән кайтарсын. Эшләреңдә, кәсепләреңдә уңышларга ирешергә язсын дигән рәхмәт сүзләре әйтелде. Аннары пылау өләшенде. 10-15 кеше бер-берсе белән янәшә тезелешеп бастылар да, кайнар пылау салынган тәлинкәләрне кулдан кулга тапшырып, табыннарга тарата башладылар. Пылау өләшене беткәнче беркем дә ашарга керешмәде. Барый Мәхдүм, сүз юктан сүз булсын дигәндәй, Мостафа байдан хәл-әхвәл сорашып утырды. Юл сәфәрләр кыен булмадымы соң, Мостафа абзый? Орынбурга хәтле дөяләр кәрваны белән аннары поездга да, пароходка да утырып кайттым. Шуен юл сезгә хәтле барып җитмим әле? Шәт, 2нче елга булыр инде, хәзрәт, төзеп яталар. Шуен юл салынгач эшләр җиңеләячәк. Айлар буе дөя өстендә селкенеп барырга кирәк булмаячак. Ул чакта инде Орынбурдан Ташкентка хәтле нибары 3-4 көнлек юл булыр. Ис китмәле инде, Мостафа абзый, ис китмәле. Пылау өләшүчеләр эшне бетереп, үзләренә дигән тәлинкәләрне алдылар да урыннарына утырыштылар. Тирләп пешеп чыккан Сабирҗан мәзин комач төсле кызыл яулыгы белән битен, муенын сөртә-сөртә, һәр кемгә ишетелерлек итеп: "Булды, җәмәгать, тәнәвул итегез, ягъни ашый башлагыз", дип кычкырды. Сөйләшү, гөрләшүләр шундук тынды, һәммәсе дә бисмилла әйтеп ашарга керештеләр. Бушаган тәлинкәләр казаннар янына кире җибәрелеп, яңадан тулып килделәр. Табынчы мәзин һәм аның уллары кунакларны бер туктаусыз кыстап тордылар. Бер рәт тамак туйгандай булгач, моназара башланып китте. Сабирҗан мәзин Сәләхи картка таба борылып: "Синең киявең кайткан дигәннәр иде. Нигә әле ул мәҗлестә күренми?" дип сорады. "Тәгаен әйтә алмыйм, хәзрәт. Күрәсең, эшен ташлап китәсе килмәгәндер. Эшне бик сагынып кайткан, көне-төне кырдан кайтмый ята." Умартачы Гыймады инде бөрешеп беткән бер карт булуына да карамастан, яшьле күзләрен шикрәйтеп, ачу белән әйтеп куйды: "Сак булыгыз, җәмәгать. Авылда катырҗан качырып ятабыз. Моның өчен безне башыбыздан сыйпамаслар." Барысы да сагаеп тынып калды. Ниһаять, Вафа староста сүз алды. "Бу хакта минем инде күптән картлар белән сөйләшәсем килә иде. Тик менә Сәләхи абзый гына үпкәләр дип курыктым. Инде бүтәннәр дә шул турыда сүз кузгаткач, безгә мәсьәләне уртага салып сөйләшмичә ярамас, җәмәгать. Минем фикер шундый. Фәхрине тотарга да булыска илтеп тапшырырга кирәк." Табын дәррәү гүелдәп куйды. "Күптән тотып бирергә кирәк иде инде. Аның гаебе нәрсәдә соң?" Вафа аяк үрә торып басты. "Җәмәгать, тыңлыйк әле, бай абзый нәрсә дияр икән?" Тагын тынлык урнашты. Шул тынлык эчендә Мостафа байның салмак, ышанычлы тавышы яңгырады. "Мин болай уйлыйм, картлар. Авылдан сөрелүчеләр бер Сәләхи кияве генә түгел, башкалар да булды. Инде фараз итик. Әгәр дә мәгәр шул җанҗалчылар һәммәсе кире кайтып, авылда яшеренеп ятса, нәрсә килеп чыгар иде икән? Үзегез уйлап карагыз әле. Нигә безгә ул разбойникларны качырып яткырырга?" Мәҗлес корт оясыдай гүжелдәргә тотынды. Күпчелек кеше качак катаржанны тотып бирү ягын каерганлыктан, Фәхрине яклап чыгучыларның берән-сәрән тавышлары гомуми шау-шу астында бик тиз күмелеп калды. Шуннан файдаланып, картлар мәсьәләне шундук табын янында ук үзара хәл итеп тә куйдылар. Әммә шул вакыт көтмәгәндә бөтен шау-шуны күмеп, һавада көчле яшь тавыш яңгырап китте. "Җәмәгать!" Барысы да тавыш ишетелгән якка борылып карадылар. Исмәгыйль үзенең янәшәсендә утырган Барый Мәхдүмнең һәм әтисе Әкрәм карыйның тырышып үгетләүләренә һәм кием чабуыннан тарткалауларына да игътибар итмичә, дулкынланган бер кыяфәттә урыныннан торып баскан иде. "Җәмәгать, акылыгыздамы сез? Нишләргә җыенганыгызны үзегез аңлыйсызмы? Фәхри абый кайчанда булса угрылык кылганмы яки ат урлаганмы? Яисә бүтән берәр кара кәсептә тотылганмы? Аның катыр китүе безнең барыбыз өчен, мир өчен түгел идемени? Ул бит анда бөтенләй нахактан китте. Андый кешене кызганырга,
аңа ярдәм итәргә кирәк иде, ә сез аны тотып, каядыр илтеп тапшырырга телисез. Җитмәсә, үз ирке белән кайткан кешене. Тагын бер кат уйлап карагыз. Әле генә Фәхрине тотып бирегә дип кычкырган кешеләр башларын түбән иеп тынып калдылар. Бары Вафа староста гына түзмәде. «Нәрсә сөйләнә ул малаяктыгы?» дип, була-була җикеренеп кычкырды. Яшь башы белән өлкәннәр сүзенә катышып, акыл өйрәтеп маташкан була бит, хәерсез. «Һич килешми, мәхдүм», диде мәзин дә егетне битәрләп. «Синнән һич кем сүз әйтергә сорамыйдыр. Атаңнан, өлкәннәрдән узып сөйләнү һич килешмидер, фаразан». Куштаннар да телгә килделәр. Авызында ана сөте кипмәгән, шулай да олылар сүзенә тыгыла, хәчтерүш. Тәмам инсафы калмаган малайның. Атаңнан оялыр идең. Нәрсә аңа әти кеше? Төкерә ул өлкәннәргә, аның үз башы бар ич. Әйе, дөрес әйтәсең, минем үз башым бар, дип кычкырды Исмәгыйль нәфрәт белән. Сезнең акылга мохтаҗ түгел мин, үземнеке дә җитеп ашкан. Ярар, чал сакалларыгызны селкетмәгез. Сакал кәҗәдә дә бар. Ә инде үз күләгегездән үзегез куркып, гаепсез бер бәндәне батырырга ниятлисез икән, димәк, мин сезгә иш була алмыйм. Менә шул. Исмәгыйль үзенә садака итеп бирелгән 5 сумлык кагаз акчаны куеныннан чыгарып, табын уртасына ыргытты да, кырт борылып, кызу-кызу адымнар белән авылга таба китеп барды. Хәерче калдыгы. Мактанчык юш танау. Үзе ашаган савытны нәҗесли бит хайван, дип кычкырынып калдылар аның артыннан. Улыннан мондый эшне һич көтмәгән Әкрәм карый, оятыннан кая качарга белмичә, башын түбән иеп утыра иде. Барый мәхдүм исә, һәммәсенең уй-фикерен әйткәндәй, булай диде. Хөкүмәт әмерләрен ихтирам итү һәрбер мөселманга фарыз эштер. Ә Сәләхи абзый кияве хөкүмәт әмерләренә буйсынмыйча җәзадан качып йөри. Аны тотып алып, кантурга илтеп бирергә кирәк. Анда теләсә нишләтсеннәр, анысы безнең эш түгел, диде Вафа. Кунаклар сый-хөрмәт өчен Мостафа байга рәхмәтләр әйтә-әйтә таралыша башладылар. Бер ишесе турыдан-туры басуга эшкә юнәлде, ә бер ишесе өйгә ял итәргә кайтып китте. Һәммәсенең телендә Мостафа бай иде. Һай, Аллаһы Тәгалә бәхетне мул биргәндә инде бу Мостафа абзыйга. Бөтен авылны тыгынганча ашатты, күз дә йоммады. Аңа нәрсә, кесә тулы акча, борын-борыннан шулай килә инде ул. Берәү үзенең туган җирендә гомере буе корт урынына казынып ята. Әмма барыбер мужик булып кала. Ә берәүсе читкә чыгып китә дә чиреп байып кайта. Юк, күрше, хикмәт анда түгел. Әнә Гаффар белән Китек Колак Зарифның яисә Гайша карчыкның балаларını алып карасың. Һәммәсе дә читтә йөреп кайткан кешеләр. Ә байыганнармы соң? Ничек чабата киеп киткән булсалар, шул ук чабатадан кире әйләнеп кайттылар. Яки менә Миңлебай малайлары, берсе гомер буе авылдан чыкмый ята. Шулай да байыды. Икенчесе ярты дөньяны гизсә дә барыбер көтүче булып калды. Юк инде, күрше, бәхетең булмаса, кая барсаң да рәт юк. Ә бәхетлеләр теләсәң кайда рәхәт яши, дип сөйләнделәр. Кич кырын көтүне алып кайтып, нәүбәттәге йортка тамак туйдырырга кергәч, мәзиннең асравы Сафага да бер кыш табак белән калдык-быстык пылау китереп китте. Ниһаять авыл халкы көндезге эшләрдән тәмам арып талып, һәм Мостафа бай сыеннан соң тамаклары туйган бер хәлдә йокларга ята башлады. Күп кенә өйләрдә инде утлар сүнгән иде. Шул вакытны Сәләхи карт йортының ишеген кактылар. Соцки белән пүнәтәйләр ияртеп, Фәхрине кулга алырга дип килгән Вафа староста иде бу. Ләкин бөтен йортны ишек алларын айкап чыксалар да, Фәхрине таба алмадылар. Өйдәгеләр исә Вафаның «Фәхри кайда?» дигән соравына «Белмибез» дип кенә җавап бирделәр. Фәхри әйтерсең лә суга төшкәндәй каядыр юкка чыкты. 31-нче бүлек. Шуннан соңгы көннәрдәге эзләнүләр дә бер нинди нәтиҗә бирмәде. Фәхри һаман табылмады. Аның каравы халык арасында колактан колакка төрле имеш-мимеш сүзләр йөри башлады. Фәхри урманда качып ята икән. Хатыны Мәфтуха аңа ашарга илтеп йөри ди. Көтүче Сафа белән дә очрашалар икән.
Сафа аңа авылдагы бөтен яңа хәбәрләрне ирештереп тора ди. Әле күптән түгел генә урманда төн куна калган уракчылар күреп кайтканнар. Кулында мылтык, артыннан эте ияргән ди. Ә безнекеләр әйтә, 3нче көн төнлә белән ул каенатасының ындырына килгән ди. Исмәгыйль белән дуслашып алган имеш. Бу имеш-мимешләр торган саен үсә җәелә барды. Һәм бер заман Вафа староста колагына да ишетелде. Вафа ярсуыннан нишләргә дә белмәде. Ахырда ул җыен җыйды да Фәхрине тузакка эләктерү өчен бөтен халык белән урманны чолгап алырга киңәш итте. Ләкин күпчелек моңа риза булмады. Бары берничә куштан гына Вафаның тәкъдимен хуплап каршылады. Һәм Вафа шул куштаннарны ияртеп бер көнне урманга китеп барды. Көне буе анда алан, чокырларны айкап йөрде, ләкин Фәхринең үзенә төшәрдәй берни дә таба алмады. Становой катына барып, ярдәмгә кораллы стражниклар соравының да файдасы тимәде. Артык кешеләрем юк дип, һәм аннан да битәр, авыл халкының иминлегенә зыян китерердәй ихтималы булмаган ялгыз качакны эзләргә нигезле сәбәп юк дип, становой стражниклар бирүдән баш тартты. Тәмам аптырап калган Вафа ниһаять ярдәм эзләп Сафа янына килде. Фәхринең яшеренгән урынын күрсәтү бәрабәренә аңа акча тәкъдим итте. Әмма Сафа үз абыйсының бу кармагына эләкмәде. «Минем бөтен эшем сезнең сыер, сарыкларыгызны афәттән саклау», дип кырт кисте. Аларны сазга батырмыйча, бүре карадан алдыртмыйча, исән-сау саклап йөртә алсам, бик шөкрана инде. Миннән башка бүтәнне сорамагыз. Исмәгыйль белән сөйләшүдә шулай ук уңышсыз булды. Ничектер бер көнне юлда очратып, Вафа аны оялтырга тырышып карады. Ата-анаң итәгатьле, диндар кешеләр югыйсә, законга да каршы бармыйлар. Ә менә син качак катыржан белән бәйләнгәнсең, диде. Жүнле кеше булсаң, аны безгә тотып бирергә булышыр идең. Исмәгыйль старостага сүзен әйтеп бетерергә дә ирек бирмәде. Бәлкем, тагын берәр үтенечең бардыр. Балаларыңны сөннәткә утыртырга кирәкмиме? Әллә булмаса кулыма күсәк тоттырып, көпә-көндез авыл сакларга куясыңмы? Әйдә, әйтеп бак, дип аның авызын каплады. Шулай итеп, Вафа старостының тырышулары нәтиҗәсез бетте. Яңгырлы, караңгы көзге көннәр килде. Бер туктаусыз яңгыр койды, кешеләр көннәр буе өйдән чыкмый утырдылар. Тик солдатка китәсе никрутлар гына соңгы тапкыр җырлап, уйнап калыйк дигәндәй гармун күтәреп, урам әйләнеп йөрделәр. Керпе Сәлим белән Вәли читкә такта яру эшенә киттеләр. Мал-туар да инде көтүгә чыгарылмый иде. Сафа белән Хәтирә яңадан чыпта-кап сугу хәстәренә керештеләр. Ә Исмәгыйль Казанга үзенең мәдрәсәсенә китәргә җыена башлады. Төн иде. Әкрәм карыйлар өендә бөтен кеше инде йокыга киткән иде. Шул чакны кемдер әкрен генә ишек шакыды. Исмәгыйль тавышка уянса да, йокы аралаш берни аңышмыйча беравык тик кенә ятты. Ишек шакыган әкрен тавыш яңадан кабатлангач кына ул урыныннан торды, бишмәтен иңенә элеп, өй алдына чыкты һәм кечкенә тәрәзәдән тышка карады. Ләкин төн караңгылыгында ул берни дә күрә алмады. Бары яңгыр тамчыларының күлдәвек суларга былт-былт итеп тамганы гына ишетелә иде. Ишекне тагын шакыдылар. «Кем ул анда?» – дип сорады ниһаять шәкерт. «Бу мин, Хәтирә». Яңгырдан бүрткән ишекне Исмәгыйль бик кыенлык белән ачты. «Сине Сафа чакыра, безгә кил. Ул бездә». Исмәгыйль артык берни дә сораштырып тормыйча, ияк какты да бишмәтен өстенә киде. Сибәләп яуган яңгыр астында алар сөйләшмичә генә бардылар. Ниһаять, керпенең тәбәнәк кыйшык өе янына килеп җиттеләр дә, ут алынмаган караңгы бүлмәгә керделәр. «Бу синме, Исмәгыйль?» – дип эндәште берәү караңгыдан. «Ие, Фәхри абзый, мин. Ни булды?» «Киңәшләшергә кирәк иде, Исмәгыйль», – диде Фәхри. Һәм Исмәгыйль урынга утыргач, сүзен дәвам итте. «Урманда кышларга хәтәррәк булыр, дим. Минем иптәшләр, әлеге шәүкәле качаклары, кышка калага китмәкче булалар. Үзләре белән мине дә чакыралар. Китим микән, дим. Сафадан сораган идем дә, тәгаен әйтә алмый, кыенсына. Менә син нәрсә диярсең икән? Ә калада нишләргә уйлыйсың соң?» «Мин әле үзем дә белмим. Анда капмассыңмы соң?» «Анысын кем белгән инде, куркыныч билгеле». Бүлмәдә тынлык урнашты. Исмәгыйль үз алдына уйга калды. Бары тик йоклап яткан Галиянең генә тигез сулыш алуы ишетелә иде.
Паспортың юк инде синең, ә? Дип сорады тагын Исмәгыйль тынлыкны бозып. Каян булсын инде ул миндә? Ә синең, Сафа абзый? Минем дә юк. Шул чакны Хәтирә кыюсыз гына әйтеп куйды. Әгәр яраса, Вәли абый әнә иске паспортын онытып калдырган. Исмәгыйль шатлыктан чак кына кычкырып җибәрмәде. Булды бу алайса, Фәхри абзый. Безгә башка бер ни дә кирәкми. Шул иске паспорт белән син безнең мәдрәсәгә берәр эшкә урнаша алырсың дип уйлыйм. Бездә алай төпченеп тормыйлар. Теләсәң урнашырга үзем булышырмын. Берсе көнгә мин китәм. Син дә шул вакытларга чамалап сәфәр чыга аласың. Казанга килгәч, Кәрим ахун мәдрәсәсе кайда дип сорасаң, шунда күрсәтеп бирерләр. Калганын инде мин үзем рәтләрмен. Шуңа ризамы? Фәхри сүзсез генә Исмәгыйльнең кулын кысты. Кыш бик тиз керде. Аз гына вакыт эчендә инеш суларын катырып, ярлы-ябагайның йорт-кураларын көрт белән басып китте. Күп кешеләр инде бөтенләй өйдән чыкмас булдылар. Иртәдән караңгы кичкә хәтле алар Сабирҗан мәзин өчен капчып та сугалар иде. Койма буйларында көртләрне казып, көл чокырлары ясадылар. Ике атнага бер мәртәбә Мәүлә Кылыга көл җыючы бер абзый килә иде. Ул йорт борынча йөреп, чокырларда җыелган көлне әрҗәсенә тутыра да, ат җиккән чанасына илтеп сала. Җиңел көл тузаны болыт сыман һавада очып йөри, көртләр өстенә кунып, кышның ак юрганын күгелҗем кара төскә буй. Көл җыючы абзый крестьяннарга арзанлы уенчыклар, балаларга сыбызгылар яисә кургашын балдаклар өләшә дә, җыелган көлне якындагы пыяла заводына илтеп сата иде. Соңгы килүендә ул авыл халкы арасында коточкыч шомлы бер хәбәр таратты. Япон патшасы безнең патшага хат җибәргән имеш. Бөтен халкың белән безнең дингә, ягъни Япон диненә күч дип. Күчмәсәң Порт-Артурыңны, ягъни Порт-Артур шәһәрен тартып алам дигән ди. Шуннан безнең патшаның бик тә ачуы чыккан. Моңарчы дөньяга исеме фәләне дә, мәгълүм булмаган ниндидер алама япон шулай кәпрәйсен әле. Ничек шул хурлыкка түзеп тормак кирәк? Менә шул. Безнең патша тоткан да тегене сугышка чакырган. Бу шомлы хәбәргә мужик халкы башта ышанырга да, ышанмаска да белмәде. Ләкин озакта үтми, Волостьтан белешеп кайткан Вафа староста җыен җыеп, Япония белән сугыш башлануы турындагы хәбәрнең чыннан да дөрес икәнлеген белдерде. Тик безгә куркырга кирәкми, җәмәгать, диде ул халыкны тынычландырып. Ул Япон дигәннәре бик аз икән, җитмәсә бик бәләкәйләр, гайрәтсезләр ди. Безнең бер янарал ачыктан ачык әйткән. Без аларны бүрек белән дә бәреп йыгарбыз дигән ди. Барый мулла исә старостаның киңәше буенча бер җомгада намаздан соң ак патшага исәнлек һәм сугышта җиңү теләп махсус дуга кылдырды. Озакламый Себер тарафларына вагонлап гаскәр озатыла башлады. Алар артыннан тәреләр, иконалар сәфәр чыкты. Әммә тәреләр дә, иконалар да олуг урыс гаскәрен һәлакәттән коткарып кала алмады. Япон армиясе ярым ач, ярым ялангач һәм ярты-йырты коралланган урыс солдатларын йөзәрләбен, меңәрләбен бер юлы кыра торды. Японнарның бу җиңүле һөҗүмнәре тәмам куркуга калган халык арасында берсеннән-берсе шомлырак яңа хәбәрләр тууга сәбәп булды. Бәни Әсфәр, ягъни сары кавем дигәннәре шул японнар икән. Бу теге дин китапларында язылган Яҗүҗ-Мәҗүҗләр буламы инде? Әйе, Дөббәтел гарызлар. Сугыштан соң кыямәт көне көтеләдер. Башта Имам Мәһди иңәчәк икән. Шуннан соң инде Коръән күккә күтәрелеп кыямәт көне туачак. Имеш-мимешләр һаман үсә бара, кабартыла һәм әллә нинди котчыккыч рәвешләргә керәләр иде. Кайчакны озын колактан ишетелгән кичкенә генә уйдырма хәбәр дә телдән телгә күчеп йөри торгач, әйтик, мулладан приказчикка, приказчиктан берәр байга, байдан аның хатынына күчә торгач, галәмәт тә озын һәм буталчык бер хикәяткә әверелә иде. Әгәр тикшереп нитеп карасаң, эчтәлеге буенча бу уйдырмаларны тудыруда катнашкан барлык кешеләрнең кем һәм ничә яшьтә икәнлекләрен, хәтта нинди җенестән һәм социаль катлаулардан булуларында бик җиңел ачыкларга мөмкин булыр иде. Тышта җәяүле буран улаган яз алды төннәренең берсендә Сафалар өенә качак Фәхри килеп керде. Шаккатудан телсез өнсез калган Сафа һәм Хәтирә белән кул бирешеп күрешкәннән соң, ул шундук дулкынланудан тотылга үзенең шатлыгын сөйләргә кереште.
Менә ул, башлана башлады. Күрерсез, бу сугыш безнең өчен файдага гына булачак. Каторгада чакта ук берәү әйткән иде әле миңа. Сугыш башланса, һәммә кеше иреккә чыгар. Патшаны бәреп төшерерләр. Җирне крестьяннар үзара бүләрләр. Безнең көннәр килер дигән иде. Мин хәзер әнә шуны сизеп торам, дусларым. Ул көннәр якынлашып килә. Шундый чакта ничек мәдрәсәдә бикләнеп ятмак кирәк? Шәүкәледәге иптәшләр белән киңәш-табыш иттем дә, менә туп-туры монда кайттым. Фәхринең сүзләренә Сафа ышанырга да, ышанмаска да белмәде. Авыр итеп бер көрсенде дә, Ходай кушып, шулай гына була күрсен инде, диде. Ул Фәхри әйткән заманнар чыннан да якынлашып килә иде. Авыл яңа дәвер, бөек алмашынулар дәвере алдында тора иде. Әлеге һәм башка аудиокитапларны tatkniga.ru сайтында бушка тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты, 2018 ел.